Габдрахман Әфсәләмов. Ак чәчәкләр. Укый Резидә Сәләхова. Беренче кисәк. Беренче бүлек. Сибәләп кенә үтеп киткән төнге яңгырдан соң гаҗәеп аяз таң атты. Гөлшәһидә күңелендә үтә бер җиңеллек һәм сафлык тоеп, урыныннан җәһәт торды, халатын киде һәм иптәшләрен уятмас өчен аяк очларына гына баса-баса атлап барып, тулай торакның тәрәзәсен ачып җибәрде. Яңгырдан соңгы аз гына дымсу һава салкынча ефәк сыман йөзенә, муенына сарылды. Гөлшәһидә калтыранып куйды һәм терсәкләре белән тәрәзә төбенә таянып, ияген учларына терәде. Аның алдында шәһәрнең бөтен түбән ягы җәелеп ята иде. Йокыдан уянып җитмәгән казан өстенә әйтерсең үтә күренмәле алсу өрфия каплаганнар. Шушы алсу өрфия астында матурлыгын бер нинди сүз белән дә әйтеп биреп булмый торган тылсымлы тынлык һәм изге тынычлык хөкем сөрә. Кояшның беренче нурлары бары тик аерым биек йортларның стеналарына гына төшкән. Алар исәпсез-хисапсыз таш-пулатлар диңгезендә ак кыялар төсле калкып торалар. Тәбәнәгрәк йортлар барысы да күләгә эчендә. Бакчалардагы агачларның ябалдашлары алтын нурга манчылып, очлы таҗлардай балкыйлар. Һәм барысы да, хәтта узып киткән паровоздан өзелеп калган соры төтен йомгагы да нәкъ рәсемдәге кебек хәрәкәтсез. Еракка җәелгән идел дә тибрәнми, причаллардагы мәһәбәт порт краннары да уйганнар. Елга аръягындагы карасу яшькелт хәтфә таулар да иртәнге тынлыкка һәм тынычлыкка әсир булып нәрсәдер көтәләр сыман. Гөлшәһидә гүя тәрәзәдән карамый. Ул гүя очып бара. Гөл яктыга, иркенлеккә карап оча шикелле. Ә күңелендә сөенечле дә, борчулы да бер уй. Мансур кайткан. Чындырмы? Имеш-мимеш кенәдерме? Мансурны ул үзе күрмәде. Аның кайтуын башкалардан гына ишетте. Ләкин шул кадәресе дә яшь күңелне ышындырырга җитә калды. Гөлшәһидәнең Мансурны инде 4 ел күргәне юк. Ләкин шушы 4 ел эчендә аны исеннән чыгарган 4 көн булды микән? Казанга килгән саен мединститутны тәмамлаганнан соң ул туган авылы Акъярга эшкә кайткан иде. Аның йөрәге урыныннан куба. Күңеле тыелгысыз рәвештә хәтирәле урыннарга, Федосеев дамбасына, Фукс бакчасына тарта иде. Мединститутны тәмамлаганнан соң ул туган авылы Акъярга эшкә кайткан иде. Казанга килгән саен аның йөрәге урыныннан куба. Күңеле тыелгысыз рәвештә хәтирәле урыннарга, Федосеев дамбасына, Фукс бакчасына тарта иде. Ләкин ул анда бармый. Курка. Гүя анда барса, әллә нәрсә булыр төсле иде. Ул ашыга-ашыга Казаннан тизрәк китү ягын карый иде. Ә соңыннан хәтирәле урыннарны күрмәү өчен үкенеп бетә алмый. Әмма Казанда кабат булырга туры килгәндә, барысы да нәкъ элеккечә кабатлана иде. Күңелнең аңлашылмый торган ниндидер бер уены иде ахырсы бу. Чөнки Гөлшәһидә Мансурның Казанда юклыгын, кайдадыр ерак төньякта эшләвен белә. Аннары Федосеев дамбасына барып чыккан тәкъдирдә дә бер нинди мөгъҗиза булмаячагы көн кебек ачык. Ләкин моны акыл әйтә бит. Ә күңел... Быел җәй көне Гөлшәһидә Казанга врачларның белемнәрен күтәрү курсына укырга килде. Әле Акъярдан кузгалганда ук ул укуга зыян китермәс өчен мәхәббәт турында уйламаска, хәтирәле урыннарга, бигрәк тә Федосеев дамбасы белән Фукс бакчасына бер генә тапкырда аяк басмаска антлар ичте. Бәхеткә каршы, уку программасы бик тыгыз булып чыкты. Лекциялар залы, больница һәм китапханә менә шул өчпочмакта аның бөтен сәгатьләре үтте. Кайчакта хәтта тамак ялгарга да вакыты калмый иде. Шулай ыгы-зыгы белән укуларның 4 ае узып та китте. Тагын күп булса 2 ай калып бара. Укулар тәмамлангач та
Гөлшаһидә Казанда бер көн тормый Акъярга кайтып китәм дип уйлап йөрде. Анда кайткач, аның тормышы яңадан Акъяр инеше кебек кышларын калын боз астында калып, язларын аз-маз ташыштыргалап, җәйге челләләрдә сайыга-сайыга тын гына агар да агар. Күңел чыңгылының төбендә бөтерелә башлаган дулкыннарның ерак тавышын ишетеп тәшвишкә төшкән кеше кайчак үзен үзе шулай алдап, хәвефтән котылмакчы була бит. Гөлшаһидә дә әле кичә генә шулай юана торган иде. Ә бүген нигә инде бичара күңелемне һаман-һаман газаплыйм дип уйлый ул, тәрәзәдән караган килеш. Барыбер анда бармыйча чыдый алмыйм бит. Һәм бер карарга килгән кеше кебек капыл кубып тәрәзә яныннан китте. Ә 10-15 минуттан инде өстенә сөтле чәй төсендәге пыльнигын киеп, былай да нечкә билен билбау белән кысып, стенадагы көзге алдына килде. Шим кара чәче шома итеп артка таралган. Калын толымнары урап төеп куелган. Бу чәчләргә берни дә, эшләпә дә, яулык та кирәкми. Алар шул табигый көенчә бик матур. Урамга чыккач та икеләнмәде. Бик кызу атлады ул һәм 10-15 минуттан Фукс бакчасының текә ярына, хәтирәле таныш урындык янына килеп басты. Бу вакытта аның йөрәге сулкылдап тибә. Сулышы ешайган, күзләре ялтырый иде инде. Алда казанка җәелгән. Әнә кемдер таңнан торып җилкәнле көймәдә йөрергә чыккан. Әнә кемдер дамбага төшеп бара. Гөлшаһидә ике кулы белән йөзен каплады. Һәм шул күз йомып ачкан бер мизгел вакыт эчендә моннан 4 ел элек булган бөтен хәлләр аның күз алдыннан яшендә ялтырап үтеп киттеләр. Институтны тәмамлар алдыннан профессор Әбүзәр Таһиров Гөлшаһидәгә ординатурада калырга тәкъдим итте. Ятимлектә үскән, тормышта таяныр терәге булмаган гади авыл кызына моннан да зуррак бәхетне өмет итәргә мөмкин идеме соң? Әгәр бу тәкъдим артында тагын бүтән бер нәрсә тормаса, Гөлшаһидә моңа бик шатланып риза булган булыр иде. Бәхетсезлегенә каршы, ул чакта Гөлшаһидә профессорның асрамага алган улы Мансур белән дуслашкан иде. Дөресрәге, алар беренче курста ук таныштылар. Октябрь, май бәйрәмнәрендә яки яңа ел балында бергә биеделәр, кайчак бергәләп кинога, катокка баргаладылар. Мансур бокс ярата иде. Ул Гөлшаһидәне дә спорт залына чакыра иде. Ләкин Гөлшаһидә кешеләрнең бер-берсен кыйнашуларын тыныч кына карап утыра алмый иде. Бер көнне кайсыдыр иптәше Мансурны сугып йыкканнан соң Гөлшаһидәнең котлары очты һәм егеткә боксны ташла дип ялына башлады. Спорт яратасың икән, җиңел атлетика яки футбол белән шөгыльлән, волейбол, баскетбол уйна, гер күтәр, суда йөз, чаңгыда шу диде. Мансур бу тәкъдимнәрнең берсен дә кабул итмәде. Шуннан соң алар бераз бозылышып та йөрделәр. Дөресрәге, Гөлшаһидә үпкәләгән булып кыланды. Ләкин сөйгән күңел күпме турса яласың. Актыккы курсларда укыганда Гөлшаһидә Мансурга ияреп, аларның квартирасына да баргалый башлады. Профессорның китапханәсе бөтен Казанга атаклы иде. Ул яшьләргә аннан теләгәнчә файдаланырга рөхсәт итте. Мансур белән Гөлшаһидә көннәр, кичләр буе анда утыра торган булдылар. Биредә аларга берәү дә комачауламый. Өй эче тып-тын. Авыр шторалар төшерелгәнгә ярым караңгы. Профессор үзе я деканатта, я больницада, я гыйльми утырышларда. Аның хатыны Мәдинә ханым. Яшь чагында мөгаллимә һәм хәвәскәр артистка булган кеше. Хәзер инде бер кайда да эшләми. Вакытының күбрәк өлешен сәнгать, матур әдәбият китаплары укып һәм иренә кирәкле әдәбият әзерләп кую белән үткәрә. Ул һәр китапның урынын белә һәм гаҗәп пөхтә кеше иде. Тагын Таһировларда гомер итеп туганлашып беткән өй хезмәтчеләре Фатихәт тәй бар. Ул фәкать аш вакыты җиткәч кенә кухнядан чыга. Аннары алар Мәдинә ханым белән икәүләп табын әзерлиләр. Шуннан соң җиңнәрен сызганган, озынча яулыгын яшь киленнәр чаклак артына кайтарып бәйләгән чандыр, җитез һәм шук Фатихәт тәй кабинетның ишеген шакып, ярым шаян тавыш белән: "Ярар, Әбүзәр белән мин укыган хәтте барыбер укый алмассыз инде. Әйдәгез чәй ичик. Чәйнең 77 төрле сихәте бар. Чәй эчкәч башның зиһене арта", диде яшьләрне табынга чакыра. Кайчак хисләре артырак ташыган минутлар булса,
Гөлшаһидә бу сөйкемле карчыкны кочып алып, зырылдатып әйләндерергә керешә. Андый чакта апакайның чәч үргешендәге чулпылары гына чыңлый. Һәм ахырда ул: «Әбәү, Гөлшаһидә бәгърем, йөрәгемне өздең бит», дип бүлмә уртасындагы урындыкка лып итеп утыра да, хәйран калып, Гөлшаһидәгә башын чайкап карап тора. «Беләм, кызый». Кайбер көннәрдә укып арыгач, Мансур рояль уйный, Гөлшаһидә аңа кушылып җырлый торган иде. Ләкин уйна димәсәләр, Мансур үзе теләп бер вакытта да диярлек рояль янына килеп утырмый. Ә менә профессор гел үзе теләп һәм нотасыз гына уйный. Гөлшаһидәнең җырлавын да күбрәк Мәдинә ханым белән Әбүзәр абзый үтенәләр. Май урталары иде. Алар Мансур белән Казанка елгасына җилкәнле көймәдә йөрергә төштеләр. Киңлек, җил, текә ярлар, яшел шәһәр, ак җилкән, вак дулкыннар, гармун моңнары. Кинәт якында гына исерек җыр ишетелде. Аннары чыршу купты һәм бөтен су өсләрен яңгыратып кемдер ачы тавыш белән кычкыра башлады. «Батам! Коткарыгыз! Мансур күз ачып йомганчы көймәне тавыш ишетелгән якка таба борды. Алар килеп җиткәндә, ир кеше йөзтүбән капланган көймәгә үрмәләргә маташа, ә читтәрәк бөтерелеп торган упкын уртасында бата калка хатын-кыз башы күренә иде. Ул да булмады, баш су астында бөтенләй югалды. Өстә беразга тырпайган кул һәм алсу косынка очыгына калды. Аннары аларны да упкын йотты. Гөлшаһидә бер сүз әйтергә дә өлгермәде, Мансур киеме белән көймәдән нәкъ упкын уртасына сикерде. Гөлшаһидәнең коты очты, кулын калтыранган иреннәренә китереп кычкырып җибәрде. Мансур суга чумганнан соң санаулы секундлар гына үтте. Ләкин бу секундлар Гөлшаһидәгә әйтеп бетергесез озак булып күренде. Ниһаять, су өстендә шактый читтә Мансурның башы күренгәч, ул үз күзенә үзе ышанмады. Ләкин Мансур сулыш алгач яңадан чумды һәм тагын су төбендә бик озак югалып торды. Тагын калыкты, тагын чумды. Тик 4-нчеме, 5-нчеме чумганнан соң гына ул суга баткан кызны чәченнән тартып өскә чыгарды. Соңыннан алар хушын югалткан кызны һәм аның исерек егетен көймә белән ярга чыгарып, икәүләшеп, кызга ясалма сулыш алдырдылар. Бары тик кыз күзләрен ачкач кына, аны килеп җиткән врачлар кулына тапшырып, үзләре шыпырт кына китеп бардылар. Кичен алар яңадан Казанка буена төштеләр. Ләкин башка көннәрдәгечә дамбада йөрмәделәр. Фукс бакчасында текә яр кырыендагы бер буш урындыкка килеп утырдылар. Ул арада караңгы төште, ай калыкты. Су өстенә көмеш юл сузылды. Шушы кичтә Мансур беренче тапкыр Гөлшаһидәнең иң башыннан кочып алды. Кыз шунда ук башын аның күкрәгенә куйды һәм күгәрчен кебек тынып калды. Егетнең йөрәге дөп-дөп тибә иде. Кинәт Гөлшаһидә чәчләреннән Мансурның җиңелчә үбүен сизде. Башын чак кына кыйшайта төшеп, «Нишләвең бу?» дигән шикелле күз кырые белән генә аңа карап алды. Мансур аның караңгыда да ялтыраган күзләренә берничә секунд исереп карап торды да, иреннәреннән суырып үпте. «Бая мин бик курыктым», дип пышылдады Гөлшаһидә. «Кирәкми ул турыда. Әнә су өстендәге көмеш тәңкәләргә кара. Нинди матур тибрәнәләр». Алар башларын башка терәп, шул серле көмеш тәңкәләргә бик озак карап сүзсез утырдылар. Аннары алар янына бер кулгасар егет килде. «Гафу итегез, мин сезне кич буе эзлим. Мине рәхмәт әйтергә җибәрделәр. Сез минем кызымны...» Бу көндез суга бата язган кызның егете иде. Мансур урыныннан сикереп торды да, егетне беләгеннән кысып читкә алып китте һәм авыз читен кулы белән каплап, тегенең колагына «Шайтаныма олак» дип пышылдады. Егет күзләрен чикрәйтеп арты белән чигенә китеп баргач, Мансур тагын Гөлшаһидә янына килеп утырды. Ниндидер үтә саф наз белән кызның иң башыннан кочты һәм шуннан соң инде бер генә минутка да кызның кулын ычкындырмады. Алар вәгъдәләр бирешмәделәр. Бер-берсенә сөям дип әйтешмәделәр. Булай да барысы да ачык иде кебек. Гөлшаһидә үзен иң бәхетле сизеп йөри башлады.
Кич сайын диярлек Мансур белән очрашалар. Кич сайын диярлек Казанка буйларын бер әйләнеп кайталар. Текә яр башында таныш урындыкта кулларны куллардан алмыйча утырып торалар. Өйдәгеләр дә аларның мөнәсәбәтләрен сизәләр иде. Мәдинә ханым белән Әбүзәр абзый әдәп саклап, турыдан-туры әйтмәсәләр дә, үтә шук телле, аннары укымышлы кешеләр кебек тегесен-монысын нечкәләп тә тормый торган Фатихәттәй еш кына «Уңган киленкәем минем» дип ычкындыргалый торган булды. Аннары шуннан соңгы хәлләрне Гөлшаһидә ул чакта да аңлый алмады. Менә хәзер дә 4 елдан соң да төшенә алмый иде. Мансур нигәдер аңардан шитләшә башлады. Гөлшаһидә Казанка буена чакырса, әллә нинди сәбәпләр табып, анда бармаска тырышты. Бер көнне бутала-бутала Гөлшаһидәдән гафу үтенә башлады. Тетрәп калган Гөлшаһидә ни өчен гафу үтенәсең әле дип турыдан-туры сорарга кыймады. Күрәсең, бүтәнне тапкандыр дип уйлады. Ләкин күпме генә күзәтсә дә, Мансурны ятлар белән күрмәде. Шуннан соң тәвәккәлләп, «Ни булды әле сиңа, Мансур? Нигә болай үзгәрдең?» дип сорады. Әмма Мансур бу туры сорауга да ачык җавап бирә алмады. Гөлшаһидәгә исә аның иреннәре «Мин сине яратмыйм» дип әйтәләр шикелле тоелды. Нәкъ менә шушы көннәрдә инде алда әйткәнебезчә профессор Таһиров Гөлшаһидәгә ординатурада калырга тәкъдим итте. Ә мәхәббәт уңышсызлыгына очраган кыз уйлап та тормастан күңеленә кинәт килеп киткән беренче тойгыга бирелеп, андый чакта акыл өйдә булмый бит. Юк, мин башта үземнең туган авылыма кайтып эшләргә телим дип кырт кисте. Профессор аның бу җавабын төпле уйлау нәтиҗәсе дип аңлапмы, әллә бүтән башка сәбәпләрдәнме, кабат үгетләмәде. Соңыннан Гөлшаһидә билгеле үзенең бу дуамаллыгы өчен үкенде дә, аннары үзен аклау өчен сәбәп эзли башлады. Әгәр мин сәләтле булсам, дип уйлады ул, әгәр миннән медицина эшлеклесе чыгардай булса, профессор үз сүзеннән болай тиз кире кайтмас иде. Әнә Вера Иванованы аспирантурада калдыру өчен министрның үзенә үк барып даулашкан диләр бит. Юк, бу тәкъдимне ул миңа булачак киленнәре итеп кенә, яки Фатихәттәйнең үтенүләрен тыңлап кына ясаган. Фатихәттәй аңа «Мин сине Казанда калдыртам» дип гел әйтеп килде лабаса. Нинди хурлык. Атна-ун көннән соң Гөлшаһидә Мансурны институт коридорында очратып, кич белән Федосеев дамбасына чакырды. Бу, бәлки, соңгы йөрүебездә булыр дип үзенчә бер мәгънә дә өстәп куйды. Мансур аның кайнар теләген сизепме, әллә вакыты буш булганга гынамы, бу юлы бер сүзсез риза булды. Тик ул кызны Федосеев дамбасына түгел, бәлки Идел буена алып китте. Һәм менә алар бер-берсенең кулларыннан, дөресрәге, мәктәп балалары кебек бармакларыннан тотып, порт дамбасы буйлап баралар. Кояш Ослан тауларының сыртын кызгылт нурга манчыган. Киң Идел өсте җем-җем итеп тора. Күзне кысмыйча карарлык та түгел. Пароходларның берсе килә, берсе китә. Аларның басынкы гудок тавышлары яр буйлап әллә кайларга китеп баргач кына тыналар. Кайбер пароходлардан җыр музыка ишетелә. Моторлы көймәләр борыннарын югары чөеп җилдереп узып китәләр. Идел ягыннан канны уйната торган тыгыз һәм җылы җил исә. Гөлшаһидә үзенең иң яраткан ире бизәкле, киң итәкле юбкасын һәм кар кебек ак кофтасын кигән. Нечкә биленә нәфис пластмасса билбау салган. Аякларында ак босоножкалар. Толымнары яртылаш сүтелгән. Мансур исә киемен дә алыштырмаган. Көндә киеп йөри торган ярым спортчы формасында. Алар сөйләшмичә атлыйлар. Гөлшаһидә авыз эченнән генә көйләп ала, кайчак күз кырые белән Мансурга ук атып куя. Ниләр генә юганың бу күз карашында. Чакыру да, үтенү дә, ачулану да, ярату да һәммәсе бар. Тик «Менә гиллә», диде түземлеге тәмам беткән Гөлшаһидә ахырда, һәм Мансурның биретен йолкып алып чәчен тузгытты. «Менә шулай көнҗәлә бул, шулай килешә сиңа, Әл-Мансур!» һәм кычкырып көлеп җибәрде. «Әйдә җилгә каршы йөгерәбез!» Мансурның онытылып китүе булдымы, әллә кызның яшерен теләгенә буйсындымы,
спорт дамбасын узгач та стадион буендагы дамбадан соң да кирегә борылмады. Алар Кремль артына, Федосеев дамбасына ук барып чыктылар. Гөлшәһидә бүген иртәгә диплом алачакларын әйтеп, Мансурны да үзе белән авылга димли башлады. Әле соң түгел бит. Бергә барып сорасак, күңелле дә булыр иде бергә, Мансур. Акъярда яңа больница салдырыр идек. Син хирург, мин терапевт, билләһи. Мансур тыңлады да Гөлшәһидәнең бу уйларын соңга калган романтика дип атады. Син романтик түгелмени? Дип тиз генә сорады гаҗәпкә калган Гөлшәһидә. Мансур Казанка ягына карап, җилкәнле көймәдә узып баручы таныш егетенә кул булгарга тотынды. Минем көймәдә йөрисем килми, Мансур. Әйдә бакчага менеп утырыйк, диде Гөлшәһидә турсая башлап. Мансур гүя аның бу сүзләрен дә ишетмәде. Иелеп таш кисәге алды да, кайрылып селтәнеп суга томырды. Еракта шулт иткән тавыш ишетелде һәм суга баткан таш урынында берсе эченнән берсе калкып чыгып, һаман зурая барган түгәрәкләр генә калды. Бу нинди киная? Нигә телең белән әйтмисең? Мансур дәшмәде. Аның карашы инде кер чайкаучы кызларга юнәлгән иде. Күрәм, минем янда сиңа күңелсез, диде Гөлшәһидә аскы иренен тешләп. Ахырсы туйдырып бетергәнмендер. Муеныма тагыла дип курыкма. Хуш. Гөлшәһидә кисәк борылды да, дамбадан төшеп, әрекмәннәргә, шайтан таякларына, алабуталарга тотына текә тауга үрмәләп менә башлады. Ул артына борылып карамады. Мансурның килү-килмәвен күрмәде. Тик Фукс бакчасына менеп, хәтирәле урындык янында тыны кысылып туктагач кына борылып карады. Мансур баягы иптәшенең көймәсенә утырган да, Казанка өстеннән кыйгачлап, парк ягына таба бер үзе китеп бара. Кояшның соңгы кызгылт нурларында аның ак җилкәне генә ялтырый. Күңелендә сөю чаткысы булса, хат язар, яки акъярга килеп китәр әле дип бер кадәр вакыт өметләнеп яшәде Гөлшәһидә авылга кайтканнан соң. Әмма Мансур хат та язмады, акъярга да килмәде. Бераздан Гөлшәһидә аның Казаннан бөтенләй китеп баруы турында ишетте. Янәсе, үзеннән күп өлкән бер хатынга ияреп өеннән качкан. Әй кимсенде, әй гәрләнде, әй хурланды Гөлшәһидә. Ләкин ни хәл итәсең? Башны ташка ырып булмый. Бер елдан соң Гөлшәһидә үзе дә кияүгә чыкты. Һәм 7-8 ай гомер итәр-итмәс аерылды да. Шуннан соң инде ул еш кына үзен бәхетсез санап йөри башлады. Ләкин 26 яшьтә күңел моның белән һич тә килешергә теләми. Сагынулар белән генә дә яшәргә риза түгел ул. Шунлыктан Казанга барып төшкән көнне үк Таһировларга керәм дип карар итте. Әмма үзенең инде элекке Гөлшәһидә түгеллеген уйлап, барырга дип чыккан җиреннән кире борылды. Шуннан соң ул Әбүзәр абзый үзе чакырыр әле дип көтеп йөри башлады. Ләкин профессор аның белән больницада әллә ничә очрашып, хәл-әхвәлләрен сораштырса да, өенә чакырмады. Ичмасам, Мәдинә ханымны яки Фатихәттәйне урамда күрмәмме дип, Гөлшәһидә Таһировлар йорты турысыннан узгалады. Бәхетсезгә гел вакытсыз дигәндәй, аңа берсе дә очрамады. Таһировлар урамына барган чагында ул нәрсә уйлый иде соң? Мансур турында уйлый идеме? Тәгаен генә Гөлшәһидә үзе дә әйтә алмастыр. Мансур бар, ләкин кайдадыр бер читтә басып тора. Якын да килми, ерак та китми, һәр вакыт шулай. Күзгә күренә, сөйләшергә тавышы өне юк. Күңелдән бөтенләй чыгарып ташлап та булмый үзен. Элеккечә җаннан якын итеп тә булмый. Федосеев дамбасын Гөлшәһидә тыелган, бозарга ярамый торган соңгы чик дип уйлый иде. Ләкин бүген ул менә шушы соңгы чикне дә бозды һәм менә ярамаган бер эш эшләгән кеше кебек уялып, йөзен 2 кулы белән каплап, текә яркырыенда басып, кеше ирен көтә. Ләкин бу дөньяда мөгъҗиза юк. Берәү дә килеп Гөлшәһидәнең кулларыннан тотмый. Ул үзе курка-курка күзләрен ача. Казанка өстедә, дамбада буп-буш.
Бер караганда, хыялының җимерелүе, үзенең шул кадәр вакыт бөтенләй буш, юк нәрсәләр турында уйлавын аңлау аны ачындырырга, һич югында күңелсезләндерергә тиеш иде кебек. Ләкин Гөлшәһидә сер бирмәве генә идеме, башын гадәттәгедән югарырак тотып, дөньяга күзләрен зур итеп ачып карап, агач баскычтан су буена төште, дамба буйлап Кремльгә таба китте. Троллейбуста да, аннары трамвайда да керфекләрен түбән төшермәде. Алай гына да түгел, больница урамы чатыннан борылгач, бу урамнан көн сайын узуына карамастан, мондагы контрастларга бүген генә игътибар итте. Гомерендә беренче тапкыр яхшы күзлек кигән һәм шундыктан гомерендә беренче тапкыр табигатьнең бөтен буяуларын ачык итеп тойган күрә караучы кеше сыман таң калып, як-ягына каранды. Ике якта да бишәр катлы менә дигән яңа таш йортлар, капка хәтле зур тәрәзәле кибетләр. Шуннан ярты квартал китмисең, берәр икешәр катлы агач яки таш йортлар башлана. Агач йортларның күбесе еллар узудан кыйшаеп беткән. Таш йортларның штукатуркалары кубып төшкән, почмаклары кителгән. Киноларда күрсәтелә торган ниндидер иске өяз каласын хәтерләтә. Әнә бер хатын көянтә белән иелә-сыгыла су алып кайта. Әнә ишек алды аркылы сузылган бауга кызыл башлы сөлгеләр кибәргә эленгән. Өстенә озын ак җилән, башына кырпулы бүрек кигән бер бабай, кулындагы кәкре башлы таягы белән асфальтка тук-тук бәрә-бәрә вәкарь генә узып бара. Әнә бер абыстай, яулык чите белән авызын каплап, капка төбенә басканда кемнедер көтеп тора. Шуннан 20-30 адымда яңа таш йорт салалар. Чалбар кигән кызлар, татарча җырлый-җырлый таш ияләр. Баш очларында салмак кына кран әйләнә. Каршы якта барлык тәрәзәләреннән көн утлары балкып торган 5 катлы завод. Аннары тагын җиргә сеңеп барган вак-вак агач йортлар китә. Тәрәзә төпләрендә гөлләр, тәрәзәләренең йөзлекләре гадәт буларак я акка, я зәңгәргә буялган. Өй түбәләрендә телевизор антенналары тырпаеп тора. Тыкрыкларны тәмам казып, актарып бетергәннәр. Бөтен җирдә газ, су, җылыту турбалары үткәрәләр. Шушы тыкрыкларның берсендә Хуҗа Насретдин өе шикелле авыш яктан терәтелгән бәләкәй генә агач йорт бар. Аның кыйшаеп беткән капкасы төбендә чәчәк сатучы Муртаза бабай утырган була. Әнә бүген дә ул шунда. Өстендә озын җиңле ак күлмәк, җиңсез кыска бишмәт, башында җәлпәеп һәм кайышланып беткән түбәтәй. Калын кара кашларына һәм кәҗә сакалына шал йоккан. Гөлшәһидә көн сайын аңардан чәчәк сатып ала. Күпләп алмый, 3-4 тармак кына. Иң матурларын сайлый ул. Дөресрәге, иртән акчасын түләп калдыра да, чәчәкләрне кич кайтышлый кереп ала. Гөлшәһидә Муртаза бабай белән ягымлы итеп исәнләште, хәлен сорашты. «Ал да гөл минем хәлләр, кызым», – диде аңа каршы бабай. «Үзең әйбәт кенәме? Сиңа дигәннәрен алып та чыкмадым. Өй алдында банкага утыртып калдырдым. Бүгенгеләре бигрәк әгълә. Көнләшеп үзең чәчәк булырсың». Гөлшәһидә елмайды. Әйе, бүген аңа нәкъ шундый чәчәкләр генә кирәк. Аның эчке сөенечен хәтта карт та сизеп алды. «Бер шатлыгың бар мәллә, кызым?» – дип сорады. «Үзем дә белмим әле», – диде Гөлшәһидә кызара төшеп. «Бар шикелле». Муртаза бабайлар чатыннан борылгач, больницада күренә. Әнә аның нык таш нигезгә утыртылган биек чуен рәшәткәсе. Рәшәткә буенда яшел стена шикелле сәрви куаклары. Аларның башлары рәшәткәдән аз гына биегрәк калдырып, тип-тигез кыркылган. Эчтәрәк юан-юан карама, өрәңге каен агачлары. Аларның куе ябалдашлары киртләш-киртләш күтәрелгән яшел тауга охшый. Һәм бакча түрендәге 3 катлы борынгы сары бинаны каплап тора. Тик кайбер урыннарда гына сирәгәя башлаган яфраклар арасыннан я бер сары почмак, я бер тәрәзә элгесе, я түбә кыегы, я Н шәһәр больницасы дигән зур вывесканың аерым хәрефләре генә күренә. Өстән караганда больница бинасы Г хәрефенә охшый. Әйтүләренчә, аның икенче канаты да салынырга тиеш булган. Әмма вакытында бу эш ниндидер сәбәпләр аркасында җиренә җиткерелмәгән. Ә соңыннан инде картлар сүзе, калган эшкә кар ява. Гөлшәһидә тимер капкадан бакчага керде.
Киң асфальт юл туп-туры парадный баскычка алып бара. Баскыч таш бинаның үзе кебек үк борынгы стильдә колонналап салынган. Колонналар өстендәге Рим цифрлары бу бинаның 19-нчы йөз азакларында корылуын әйтәләр. Бакчада шул ук елларда утыртылган булса кирәк. Кызу җәй көннәрендә биредә һәрвакыт күләгә була. Авырулар рәхәтләнеп ял итәләр. Гөлшәһидә туктап, көз дигән бөек художникның бакчага салган биниһая бизәкләренә сокланып карап торды. Бу бакча бүген генә шулай искитмәле матур һәм купшы булмаган бит. Нигә ул моңа кичә яки аннан элегрәк көннәрдә игътибар итмәде икән? Ул арада капка төбенә җиңел машина килеп туктады. Башына күгелҗем эшләпә, өстенә шундый ук төстә затлы макинтош кигән кыска ак мыеклы, озын һәм төз буйлы бер кеше машинадан төште. Бу профессор Әбүзәр Таһиров иде. Ул эшләпәсен салып, Гөлшәһидәгә ихтирам белән баш иде. Уйга чумган хатын аны бик соң күрде һәм үзенең илтифатсызлыгыннан шактый уңайсызланып, «Сезгә дә хәерле иртә, Әбүзәр Гиреевич», диде. «Күрәм, сез көзге бизәкләргә хәйран», дип елмайды профессор. «Ләкин көзнең матурлыгыннан ләззәт аласыгыз килсә, урманда йөрегез, Гөлшәһидә. Монда имитация генә». «Карагыз әле, Гөлшәһидә», диде профессор сүзен кинәт башкага борып. «Безне оныттыгыз бит? Фатихәттәй күземне ачырмый. Кайчан шул Гөлшәһидәне алып киләсең ди? Бүген эштән соң безгә барырбыз. Вакытыгыз бардыр бит?» Гөлшәһидә Мансур турында сорамады. Ләкин үзе аны уйлады һәм шатланып риза булды. Ак чәчәкләр. Икенче бүлек. Сәгать 11-ләрдә Гөлшәһидә иптәшләре белән бергә профессорның лекциясенә керде һәм аны танымады. Бу инде иртәнге көләч йөзле Әбүзәр абзый түгел иде. Лекциясен ул гадәттә булмаганча таркау һәм кабаланып укыды. Озак еллар буе кафедрадан сөйләргә күнеккән остарган Әбүзәр абзыйның тигез, салмак һәм ачык тавышы да яңа материалны аңлаткандагы гаҗәеп излеклелеге, төгәллеге һәм фикер ачыклыгы да, аның һәр лекциясенә хас тирәнлек, пөхтәлек һәм тел шомалыгы да, кыскасы барысы да бүген шыгырыннан чыккан иде. Яңарак килгән тыңлаучылар гына түгел, аның белән озак еллар бергә эшләгән ассистентлары да аның болай чәчелүен хәтерләмиләр иде. Бер фикерне төгәлләр-төгәлләмәс икенчесенә, өченчесенә сикерде, аннан яңадан кире кайтты. Зихне таралган кеше кебек бер сөйләгәннәрен яңадан кабатлады, ә кайчакта бөтенләй читкә дә киткәләде. Гомердә лекция укымаган кеше шикелле, я авыз эченнән генә мыгырданды, я артык кычкырып сөйләде. Нәрсә бу? Картлык галәмәтеме? Яки үзе кафедрада булып та күңеле бүтән җиргә очкан бурчулы сәгате генәме? Өстәлдән өстәлгә запискалар йөгерә башлады. Белмисезме, профессорга ни булган? Бер күңелсезлек юкмы? Бигрәк тә Гөлшәһидә аптырады. 2-3 сәгать эчендә генә нәрсә булды икән соң аңа? Профессор үзе дә лекциясенең тәртибе юклыгын аңлады ахрысы. Гафу үтенде дә, вакыты тулмас борын ук кафедрадан төшеп китте. Сәбәбе шул иде. Иртән эшкә килгәч тә Әбүзәр абзыйның кабинетына больницаның баш врачы Алексей Лукич Михальчук керде. Исәнләшеп утырырга да өлгермәделәр, телефон шалтырады. Әйе, профессор Таһиров, әйе. Бу тагын сезмени? Карагыз әле, иптәш Султанмуратова. Әйттем бит инде мин сезгә, әниегезне карадым. Аның больницага салырлык чире юк. Барысы картлыктан гына. Өйдә яхшылап кадерен күрегез. Больницада аңа кыен гына булачак. Урында юк. Коридорларыбыз авырулар белән тулган. Нәрсә? Сездә бүтән мәгълүматлар бар? Алары мине кызыксындырмый.
Я, тыңлыйм. Гафу итегез, әлегә кафедра җитәкчесе мин, Сәлах Саматов түгел. Бик яман акырганга профессор трубканы колагыннан читкәрәк алды. Хәзер Таһировны шәфкатьсезлектә, илтифатсызлыкта һәм тагын шуның ише кот очкыч нәрсәләрдә гаепләгән зәһәрле тавыш бөтен кабинетка яңгырый иде. Рәхмәт, диде профессор һәм трубканы куйды. Алексей Лукич уңайсызланып һәм уялып, башын аска иеп утырды. Бу Солтан Моратова кичә аңа да кара җил шикелле ташланган иде. Әллә бәләдән баш аяк дигәндәй, Әбүзәр Гиреевич, ул каһәр урган карчыкны бер урын табарбыз әле. Эш урында гынамыни, Алексей Лукич. Ул карчык безнең ярдәмгә мохтаҗ түгел. Бик тә яхшы, ята бирсен шунда. Алексей Лукич озын буйлы, какча сөякле кеше. Битендә аз гына шадрасы бар, борыны юка, күз карашында һәр вакыт эчке борчылу һәм моң сизелеп тора. Бүген теше дә сызлаганга, ул бөтенләй басынкы күренә. Яше дә байтак, 55ләрдән узган. Казанга Алексей Лукич Михальчук сугыш беткәч Белоруссиядан килде. Дөресрәге, хатыны алып килде аны. Ул үзе белән бер госпитальдә эшләгән татар хатынына өйләнгән булган. Элекке семьясын фашистлар кырганнар. Җәйге ял вакытларында Алексей Лукич ел сайын Белоруссиягә аларны зиярат итәргә бара һәм аннан кайткач бик озак сагышка чумып йөри. Тереләй ашаячак. Ана каплан бит ул, Әбүзәр Гиреевич. Минем карт итем аңа бик үк тәмле булмас, дип көлемсерәде профессор һәм бетте дигәндәй кулын селтәде. Ул арада тагын телефон шалтырады. Сәлам Әбүзәр Гиреевичка. Тютеев. Шәһәр сәламәтлек саклау бүлеге мөдиренең гадәте шундый. Башта ул үзенең фамилиясен астыртын гына, ишетелер-ишетелмәс кенә әйтә. Аннары тыңлаучының башына күсәк белән ургандай калын тавыш белән бар көченә «Тютеев!» дип кычкыра. Ул да шул Солтан Моратованың әнисе турында икән. Профессорның ачуы килде. Ул Солтан Моратовыгызга әйтегез әле, диде нәфрәтләнеп. Әнисен кунакка алдырган икән. Өендә сый-хөрмәт итсен, больницага тыгарга маташмасын. Больница кунак йортыда, ял йортыда түгел. Әбүзәр Гиреевич, дип кисәтеп куйды Тютеев. Хәзер аның тавышы ачулы һәм буйручан яңгырый башлады. Сез Сез уйлыйсызмы? Сез Солтан Моратованың кем икәнен оныттыгызмыни? Менә Алексей Лукич кулагыма әйтеп тора, тереләй ашар ди. Ләкин минем куркасым юк. Яшисем яшәгән бигайбә шагали. Мин авыруларны әти-әниләре, уллары, кызлары, туган-тумачаларына карап дәвалый алмыйм. Бөтен авыруы, картлык, зәгыйфлеге булган 80 яшьлек карчыкка берничек тә ярдәм итә алмыйм. Нәрсә? Ышанмагыз сез аның күз яшенә. Әнисенең больницага керергә исендә дә юк. Кызаны көчләп кертә, чөнки бер атна эчендә аңардан туеп беткән. Бигайбә, шагали, бигайбә. Алексей Лукич һаман башын ике кулы белән тотып утыра иде. Профессор трубканы куйгач, авыр гына көрсенеп алды. Сезне ашамасалар да, мине ашаячаклар, диде ул урыныннан торып. Сүзен санламаган өчен Тютеев Солтан Моратовадан да битәррәк котырачак. Булай да кирезләп кенә йөри иде. Алексей Лукич урыныннан торды. Башын чайкады һәм тешемне суыртырга барам дип бөкрәеп чыгып китте. Профессор аны туктатмады. Тәрәзә янына килде һәм кайырып ачып җибәрде. Карасана, алмагач төпләре аппак булган. Алмалар тәгәрәшеп ята. Ишек алдында йод белән тапланып беткән җәймәләр, мендәр тышлары җилферди. Кыйма башыннан чуар песи шыпырткына үрмәли. Күгәрчен эләктермәкче ахырсы. Больница ишек алдында күгәрченнәрнең исәбе-хисабы юк. Утын әрдәнәләре арасында ышыкта больница эте байгыш корсагын кояшта җылтып ята. Профессорның күз карашы буларның һәммәсеннән йөгереп үтеп гөлҗимеш куагында туктады. Алмалар куелганда да чәчәк атып утырган бу гөлҗимеш куагы аңа нәрсәнедер тонык кына хәтерләтә иде кебек. Ишек шакыдылар. Терапия бүлегендәге дәвалаучы врачларның берсе Сәлах Саматов. Кечкенә йомры баш, тар йөз, очлы борын, кыска кара мыек. Яше 30лар тирәсендә.
Гафу итегез, Әбүзәр Гиреевич, диде ул башын иеп. Сезнең янга бик зур үтенеч белән кергән идем. Рәхим итегез, Сәләхетдин, тыңлыйм. Кеше өчен үтенүләре уңайсыз да, шулай да кире какмассыз дип уйлыйм. Алексей Лукич белән сөйләшкән идем, кулын гына селти. Тәмам администратор булып беткән. Кеше кайгысын аңламый башлады безнең баш врач. Зарланырга килдегезмени? Дип сорады профессор кашын җыера төшеп. Юк, Аллам сакласын, дип елмайды Саматов. Сүз җаеннан гына. Хуш, тыңлыйм алайса. Бер бик якын кешем үтенгән иде, Әбүзәр Гиреевич. Әнисен больницага урнаштыруны сорый. Авыруны карадыгызмы? Юк, карамадым әле, Әбүзәр Гиреевич. Мин аны карадым инде, Сәләхетдин, диде профессор һәм башын чайкады. Шулай җиңел холыкланырсыз дип уйламаган идем. Сез инде аңа вәгъдә дә биреп куйгансыз. Шулай шул, күңелем нечкәреп китеп биреп ташладым шул, Әбүзәр Гиреевич. Сез инде зинһар мине уңайсыз хәлдән коткара күрегез. Бүтән саграк булырмын. Профессор яңадан кабинет буйлап узды. Яңадан Гөлҗимеш куагына күз салды. Сез, Сәләхетдин, медицинаның атасы Гиппократның иң беренче васыятын оныткансыз. Ул авыруны башта карарга кирәк дигән. Профессор Сәләх алдына килеп, бармагы белән аның күкрәгенә төртеп күрсәтте. Моны оныту дәвалаучы врачка гафу ителми. Мин сезгә берничек тә булыша алмыйм. Ярдәмгә мохтаҗ авыруның урынын сәламәт кешегә бирергә минем хакым юк. Тагын ишек шакыдылар. Сестра. Ниемеш, Диләфрүз, дип йомшак кына сорады профессор. Сезне баядан бирле бер карчык көтеп утыра. Кем? Солтан Моратованың әнисеме? Юк, бер рус карчыгы. Йомышы? Йомышын ачык кына әйтми, ерактан килдем. Профессорны бик күрәсем килә ди. Тулыдан дип әйт инде, бүләккә самавар вәгъдә итә диген, дип чәнчеп алды Сәләх. Ул ачуыннан кара көеп почмакка барып баскан иде. Диләфрүз аңа рәнҗеп карап алды. Я инде, Сәләх абый, шаяртмагыз, диде һәм профессорга борылды. Аксюша түти дип әйтергә кушты. Үзе белер, диде. Кем? Дип тиз генә кайтарып сорады профессор. Аксюша түти дидегезме? Кайда ул? Барыгыз, тиз генә алып килегез, хәзер үк, дип кычкырды Әбүзәр абзый йөгереп чыгып киткән сестра артыннан. Саматов мәгънәле генә көлемсерәп чыгып китте. Профессор ашыгып тәрәзә янына килде. Гөлҗимеш куагына яна карап алды. Шулай ук бу Әбүзәр белгән Аксюша түти микән? Ничек ул монда? Аяк тавышын ишетеп, профессор артына борылды һәм бер карауда карчыкны танып алды. Әйе, ул. Аксюша түти исә Таһиров яктыга арты белән басып торганга, аны танып җиткермичә, кулын каш өстенә күтәрде. Аның алдында ак халатлы, ак бүрекле озын һәм чандыр кеше басып тора иде. Охшаган да, охшамаган да. Аксинья Алексеевна, дип кычкырып җибәрде профессор, кылачын киң җәеп аңа омтылды. Бер-берсен бик сагынган ана белән улы ничек күрешсәләр, алар да шулай күрештеләр. Икесенең дә күңелләрен эчкәреп китеп, күзләреннән яшь бәреп чыкты. Кайдадыр йөрәкнең иң тирән җирләрендә генә ята торган иң җылы, иң кадерле сүзләр белән бер-берсен иркәләшә башладылар. Бу вакыйганың Әбүзәр абзый белән Аксюша түти генә белгән ерак һәм газаплы тарихы бар иде. 1941 ел. Әллә кайда еракта башланган сугыш октябрь азакларына таба үзенең канлы ут давыллары, янгыннары һәм дәһшәтләре белән Тулы тирәсендәге авылларга да килеп җитте. Безнең таркалган частьлар һәр авыл, һәр үр, һәр юл, һәр куаклык, һәр күпер өчен сугыша һаман чигенәләр дә чигенәләр. Кайда беренче эшелон, кайда икенчесе, кайда тыл, кайда медсанбат, һич белер хәл юк. Дошман самолетлары баш өстеннән бер генә сәгатькә дә китмиләр. Бомба яудыралар. Түбәнтен генә очып пулеметлардан сиптерәләр. Юл буйларында җимерелгән, яндырылган автомашиналар, танклар, туплар, үлекләр тулган.
Солдатлар ачулы, бер-берсенә карамыйлар, сугыша башласалар, тешләрен кысып, соңгы граната, соңгы патроннары беткәнче сугышалар. Полковник Әбүзәр Таһиров хезмәт итә торган армия госпитале вакытында тулысынча эвакуацияләнеп өлгермәде. Соңгы налет вакытында госпиталь бинасы да, актык санитар машиналары да янды. Кич иде. Офык буе җите кызыл иде. Кинәт шушы җите кызыл офыктан ут елгасы шаулап ишелеп төшә башлады. Юл буенда каты яраланган сугышчыга беренче ярдәм күрсәтеп торган Әбүзәр абзый шушы елга шавына башын күтәрүе булды, нәрсәдер аны һавага чөйде дә көч белән кире җиргә атып бәрде. Күпме яткандыр ул шунда. 1 сәгатьме, 1 тәүлекме белми. Аңына килеп күзен ачкач, күктә чикрәешеп карап торган йолдызларны күрде. Тирә-як тып-тын. Тик колаклары гына гөжләп шаулый һәм бөтен тәне ничектер үтә хәлсез, мәлҗегән. Зиһенедә калмаган кебек. Аңа нәрсә булган, ник монда ята ул, белми. Күзенә керердәй булып чикрәешеп карап торган йолдызларны да йолдыз дип белеп бетерми әле. Әллә шулай куе булып чык төшкәнме? Әллә яңгыр явып киткәнме? Бөтен киеме, йөзе, чәче юп-юеш. Ә иреннәре кипкән, тамагы көйгән, үтереп эчәсе килә. Ул кулын сузып капшана башлады. Кулы юеш тимергә тиде. Кемнеңдер аунап яткан каскасы. Әбүзәр абзый аны көч-хәл белән якынрак тартты да, теле белән дымын яларга кереште. Шуннан соң таң беленер алдыннан бугай шуша башлады. Караңгылы яктылы бер вакытта коры елгага тәгәрәп төшкәне хәтерендә. Аннары бик озак шуышкач, авыл читендәге бер өйнең бусагасына башын куйганы исендә. Битен сары күзле эт ялаганы исендә. Яңадан аңына килгәндә, ул инде мич артындагы сәкедә ята иде. Башын мендәрдән күтәрмичә генә тирә-ягына каранды. Аралыкта тагын 5-6 кеше рәттән ята. Тышта кояшлы көн. Кайдандыр алма исе килә. Тәрәзә төбендә генә гөлҗимеш куагы. Кайбер ботакларында чәчәкләр дә бар. Каралы беткән түшәмгә аңлы-аңсыз карап ятканнан соң, Әбүзәр абзый башын акрын гына кыйшайтып, янәшәсендәге иптәшләренә күз салды. Йөрәге жу итеп китте. Иптәшләренең хәрәкәтсез күзләрендә гүя дәһшәт катып калган. Әбүзәр абзый мондый дәһшәтне госпитальдә үләселәрен белгән яралы сугышчыларның күзләрендә күп күргән иде. Алар инде кычкырмыйлар, еламыйлар, ярдәм фәлән сорамыйлар, тиргәмиләр. Бары тик актык сулышларын гына көтәләр. Кемдер башын табигый булмаганча туры тотып, аякларын лашкылдата-лашкылдата атлап, бер кулын алга сузган килеш тар аралыктан мич артына керде. Сакал-мыек баскан йөзе шундый чытык, әйтерсең хәзер балта алыр да сугып үтерер. Әйе, кайчандыр күптән шундый бер чытык кеше Әбүзәргә чыннан да балта күтәргән иде бит. Әбүзәр абзый күзен йомды да, шунда ук яңадан ачты. Хәзер инде аралыкта бер сукыр түгел, 3-4 сукыр күренде. Бу ни хәл бу? Булар чыннан да сукырмы? Әллә югыйсә Әбүзәр абзый яман төш күрәме? Сукырларның берсе Әбүзәр абзый яткан сәке кырыена капшанып утырды да, ачулы калын тавыш белән: "Синең кай җирең?" дип русча сорады. Әмма Әбүзәр абзый аның бу калын карлыккан тавышын ишетмәде. Иреннәре кыймылдавын гына күрде. Ул үзе нидер сорады, ләкин аның сүзен башкалар аңлый алмады. Шулай итеп ул үзенең кайда ятуын, кем кулына калуын бары тик берничә көннән соң гына сөйләшү һәм ишетү куәте кайта башлагач кына белде. Авыл кырыендагы бу ялгыз өйдә элек колхозның терлек караучылары торган. Больница поселок уртасында булган. Фашистлар килгәч, анда комендатураларын урнаштырганнар. Гади рус врачы Галина Петровна Сотникова үзенең бердән-бер турылыклы ярдәмчесе санитарка Аксюша Түти белән урамга чыгарып ташланган авыруларын ияртеп, менә шушы ялгыз йортка килеп урнашырга мәҗбүр булган. Монда чын сукырлар, чын авырулар белән бергә яралы совет солдатлары һәм офицерлары да булганлыктан, дошман сизмәсен дип, Галина Петровна аларны мич артындагы караңгы аралыкка яткырып, алгы бүлмәгә авыл кешеләрен, сукыр, гарип гораба, карт корыларны урнаштырган. Әлбәттә, иртәме-соңмы сер ачылырга тиеш иде.
Гитлерчылар инде моңарчы да бирегә берничә тапкыр килеп киттеләр. Галина Петровна алдап, хәйләләп, кайчагында чиксез тәвәккәллеккә барып, ничек кирәк алай гитлерчыларны кайтарып җибәрә торды. Монда фәкать авыл халкы һәм поселок кешеләре генә ята. Биредә бер генә совет сугышчысы да юк дип ышандырырга тырышты. Йогышлы чирдән курыкмасагыз, әйдәгез бергәләп тикшереп чыгыйк диде. Йогышлы чирдән гитлерчылар уттан курыккан кебек куркалар һәм фәкать шул нәрсә генә яралы совет сугышчыларын үлемнән саклап килә иде. Дөрес, больницаны япмау турында комендантның язуы да бар. Ләкин бу кәгазь генә иш. Бер көнне тагын кораллы гитлерчылар килделәр һәм врачтан спирт даулый башладылар. Спирт булмагач, Галина Петровнаның үзен алып киттеләр. Авырулар Галина Петровнаны исән килеш күрербез дип уйламаганнар иде. Әмма ул кайтты. Күз төпләре күм-күк, бер кулы сынган канат кебек салынып тора. Гитлерчылардан кала авыруларның янә бер явыз дошманы бар иде. Ул ачлык. Каты-кыты икмәк запасы бетте. Хәзер көненә берәр икшәр бәрәңге булса була. Бу бит җан асрарга да җитми. Менә шушы көннәрдә Аксюша түти муенына капчык асып, ил өстенә чыгып йөри башлады. Ул иртә караңгыдан китә дә, көзге ачы җилдә 20-30 километр юл йөреп, кич караңгыда гына әйләнеп кайта. Аннары капчыгы төбендәге сыныкларны һәр авыруга өләшеп чыга. Бу хәер-садака сыныклары Әбүзәрнең тамак төбенә таш булып тыгыла. Ул аларны суга манчып та йота алмый иде. Аксюша түти аның күзләреннән аккан яшьне күреп, "Хурланма, улым, аша. Халык икмәге ул", дип аның башыннан сыйпап ала иде. Күрәсең, бу сынаулар да аз булган әле. Ниндидер бер усал җан Галина Петровна өстеннән яңадан гитлерчыларга барып әләкләгән. Комендант больницаны ут белән дезинфекцияләргә, врачны төрмәгә утыртырга кушкан ди. Моны ишеткәч, авырулар да, яралылар да Галина Петровнага качарга киңәш итә башладылар. Без алай да, булай да беткән халык. Ичмасам, син исән кал диделәр. Галина Петровна риза булмады. Врач актык минуткача авырулары янында булырга тиеш, диде дә бер кая да китмәде. Ул көнне Галина Петровна төнлә дә өенә кайтмады. Аның йөзендә кан әсәре калмаган иде. Йөргән чакта үлән сабагыдай чайкала. Ишек алдында чак кына кыштырдау ишетелсә дә сагайып кала. Эт өрсә, капыл борылып ишеккә карый. Эчкә баткан һәм шуңа күрә бик зур булып күренгән күзләре ялтырап китәләр. Кичтән җил әллә ни көчле түгел иде. Төн урталарына таба чын-чынлап зилзилә купкандай булды. Морҗа улый, тәрәзә пыялалары зыңгылдый. Ишек алдында кемнәрдер дөбер шатыр йөриләр кебек. Кемдер ишек кага төсле. Бердән бер сукыр лампа сүнәм дип яна. Стеналарда иләмсез күләгәләр чайкала. Берәү дә йокламый. Галина Петровна иң башына шәл салып, салкыннан бөрешеп мич буенда утыра. Аксюша түти иртән үк чыгып киткән иде. Һаман кайтып кергәне юк. Мондый җиде төн уртасында бер телем икмәк сорап кайларда йөри икән. Бу төн гомергә онытылмаслык булып Әбүзәр Таһировның хәтерендә сеңеп калды. Һәм менә 20 елдан соң искә төшкәч тә ул калтырап китте. Бер вакыт ишек ачылды һәм кулына озын таяк тоткан Аксюша түти кайтып керде. Галина Петровна урыныннан сикереп торып аңа каршы атлады. Аксюша түти салкыннан күшеккән иреннәре белән "Киләләр" дип бер генә сүз әйтте дә идәнгә ауды. Авырулар барысы да яткан җирләреннән күтәрелделәр. Алар үлемне каршы алырга әзер иде. Ишектә муенына немец автоматы аскан кара сакаллы бер кеше күренгәч, барысы да сулыш алудан туктадылар. "Егетләр, саумы?" диде әлеге кеше һәм Галина Петровнаның кулын кысты. "Беренче чиратта кайсыларын алырга?" Авырулар берни аңламыйча аптырашып калдылар. Галина Петровна мич артына таба күрсәтте. Аннары ялларын тузгытып чапкан партизан атлары, базлы-чокырлы юллар, кара урман. Сугыштан соң Әбүзәр Таһиров Галина Петровна һәм Аксюша түти белән бер кадәр вакыт хат алышып торды. Ул инде иртәгәсен гитлерчыларның больницага килүләрен, анда бер кемне дә тапмагач буш өйгә ут төртүләрен, Галина Петровнаны бик каты эзләүләрен,
аны тотып биргән яки кайдалыгын күрсәткән кешегә зур акча вәгъдә итүләрен хаташа белә иде. Аннары ике арадагы хатлар ничектер сирәгәйде, бүтән мәшәкатьләр күмеп китте. Әбүзәр абзый Галина Петровнаның исәнлеге, саулыгы турында сораштыра башлагач, Аксюша түти бик авыр итеп күрсенеп куйды. Юлга чыгуымның сәбәбе дә шул иде, диде ул. Авырып китте бит күгәрченем. Бердә көтмәгәндә кибә башлады. Безнең врачлар ни дип әйтергә дә белмиләр. Үзе нидер сизенә бугай. Карчык халат җиңе белән күз яшьләрен сөртеп алды. Тәрәзә төбенә килеп утыра да, канаты сынган кош кебек моңаеп, тик карап тора. Гел сугыш елларындагы авыруларын сораштыра. Тегесе кайда да, монысы кайда янәсе. Элек ул бер дә алай хискә бирелүчән түгел иде. Зарлануның ни икәнен дә белми иде. Аксюша түти яңадан җиңүче белән күз яшьләрен сөртеп алды. Бер көнне шулай кичкә таба тәрәзә янына утырганда, журнал карап тора. Мин әйтәм, эңгер-меңгердә укыма, күзеңнең нурын бетерерсең. Монда ди, безнең Әбүзәр Гиреевичның мәкаләсе басылган. Иртәгәсен төенчегемне алдым да юлга чыктым. Хәзер мин пенсиядә, үземә үзем хуҗа. Ул Гөлкәем сезгә бер күреним дип әйтмәде әйтүен, әмма мин бит аның күз карашыннан да аңлыйм, улым. 30 ел бергә эшләдем үзе белән. Мәскәүдә Федя янына кирип чыктым. Хәтерлисез микән сезнең белән янәшә яткан шулак егетне? Хәзер зур инженер. Ул билет алып Казанга озатты. Адрессыз табарсызмы ди? Мин әйтәм, врач, ил кешесе. Казанга барып җитсәм, ничек тә табармын әле. Аксинья Алексеевна яулыгына төргән кәгазьләрне шишеп профессорга бирде. Әбүзәр абзый күзлеген киеп карады да, чак кына сискәнеп куйды. Уң үпкәсендә необластома дип укыды ул диагнозны. Бу бит гади телдә рак дигән сүз. Дөрес, врачлар сорау куйганнар. Ләкин моны алар Галина Петровнаны тынычландырыр өчен генә дә куюлары мөмкин. Профессорның башына балта түтәсе белән суккандай булды. Лекция укыган чагында уенда гел шул необластома утлы энә кебек айкалды. Ак чәчәкләр. Икенче кисәк. Беренче бүлек. Гөлшәһидә таң сызылган чакта кинәт уянып китеп, Тулай торакның 4нче кат тәрәзәсеннән иртәнге Казан манзарасына сокланып карап торган, аннары яшьлек мәхәббәтен исенә төшереп, Федосеев дамбасына тилереп чапкан көннән соң бер айлап вакыт үткән иде инде. Бу вакыт эчендә табигать үзенең иртә көздәге барлык купшылыгын, барлык бизәкләрен ташлаган иде. Салкын, җил, бүген булмаса иртәгә кар явар. Җиңелчә киенеп, уйнап көлеп йөрүче җилбәзәкләрне хәзер күрмәссең. Барысы да тизрәк җылыга кереп посарга ашыга. Тик Гөлшәһидәгә генә теге вакыттагы матур иртәдән бирле бер нәрсә дә үзгәрмәгән, вакыт та үтмәгән күк тоела иде. Ул әйтерсең тәрәзәдән карап торган җиреннән әле яңа гына кузгалган да урамга чыккан. Ашынулар, борчылулар, үкенүләр, аек акыл кисәтүләре барысы да онытылган. Тагын йөрәк үзенең бөтен тынгысызлыгы, йөгәнсезлеге, тыелгысызлыгы белән өстенлек алган. Ләкин әгәр менә шушы минутта Әбүзәр абзый яки бүтән кем дә булса Гөлшәһидәдән «Ни уйлыйсың? Уеңда кем?» дип сораса, ул тәгаен генә әйтеп бирә алмас иде. Мансур турында ул уйламый. Аны теге яки бу кыяфәттә күз алдына китерергә тырышмый. Әмма күңелендә өермә. Шул өермә эчендә Мансур бер күренә, бер югала. Трамвайдан төшкәч, Гөлшәһидә Әбүзәр абзыйны култыклап алды. Профессорның өстендә көзге кара пальто, башында кара күл бүрек.
Гөлшәһидәнең өстендә ак бөрчекле кара модный пальто, башында ак башлык. Профессор ашыкмый гына атлый. Ә Гөлшәһидә, әгәр ирек куйсаң, канатланып очып китәр иде төсле. Әбүзәр абзыйны урамда бик күпләр таныйлар. Очраган берсе аның белән исәнләшеп уза. Гөлшәһидәгә алар беркадәр гаҗәпсенү һәм шикләнү белән карап алалар. Әллә шушы сораулы карашларның тәэсире тидеме? Әллә күңелнең күтәренке минутлары үтеп киттеме? Гөлшәһидә борчыла башлады. Мәдинә апага, Фатихәт тегә ни әйтер? Хатын-кызлар ирләр түгел бит. Алар төбенә кадәр сораштырмыйча калмыйлар. Аннары хатын-кызлар зирәгрәк тә. Ирләрдән ансат кына яшереп була торган күп нәрсәләрне алар бер чакрымнан сизеп алалар. Ярар, кичеккән өчен Фатихәттәй ачуланса ачуланыр, әйдәгез букинистларга кагылыйк әле, диде Әбүзәр абзый көлемсерәп. Шунда кермәсәм, ниндидер бер кирәкле эшемне эшләмәгәндәй булам. Элеккерәк елларда профессорның китап җыюын Гөлшәһидә белә иде. Күр, шул яшенә җитеп тә бу гадәтен ташламаган икән. Китап сатучылар кайдандыр киштә астыннан чыгарып, Әбүзәр абзый алдына бер өем китап китереп куйдылар. Ул күзлеген киеп, аларны берәм-берәм карый һәм Гөлшәһидәгә алар турында гаҗәп кызыклы нәрсәләр сөйли башлады. Шаляпинның иске бер китабын кулына алгач, ул күптәнге танышын очраткандай бөтенләй җанланып китте. Моннан 1-2 ел элек ул Ленинградка фәнни конференцияга барышлый, Мәскәүдә театр китаплары кибете тәрәзәсендә Шаляпинның яңа басмасын күрә. Ләкин ял көне булганга кибет бикле була. Шушы китапны алыр өчен генә Әбүзәр абзый бер кич Мәскәүдә куна. Ләкин иртән кибеткә барса, аңа китап сатылып бетте диләр. Ул кибетчеләргә студент чагында Казан сәхнәсендә Шаляпинны күрүен, галеркадан аңа кул чабуларын тәфсилләп сөйләгәч, аңа юк китапны табып бирәләр. Иң аста тетеле бетә язган бер иске китап ята иде. «Белая магия в 5 книгах», дип укыды Әбүзәр абзый һәм кашын сикертеп куйды. Бу китапны моннан 150 еллар элек Казанда Спас башнясы каршындагы гостиный дворның капкасы төбендә Петр Пугин кибетендә сатканнар. Иске газеталарда ул кибетнең игъланын күргәнем бар. Башта бу кибеттә нинди китаплар барлыгын тезеп киткәннәр. Аннары шушы ук кибеттә аз гына тотылган алтын аксельбант та сатыла дип язганнар. Хәзер тарих өчен белая магия белән алтын аксельбантның бәһаләре бер чама, дип көлемсерәп профессор китапны читкә куйды. Ә Шаляпинны алабыз. Кибеттән чыккач, зур урам буйлап барганда, Әбүзәр абзый Гөлшәһидәгә иске Казан турында сөйләде. Студент чагымда мин игъланнар укырга ярата торган идем. Хәтеремдә, Казан аптекаларында шундый бер игълан бар иде. Авыруларга һәм хәлсезләргә. Әгәр сез күп эшләмәклектән сәламәтлегегезне җуйган булсагыз, бер дә кайгырмагыз. Эспирматин исемле дәва бар. Бу дәва авыруларны гына дәгел, хәтта авыруларның анасы булган картлык илә дә көрәшәдер. Күрәсез, ул чакта эшләр ничек ансат булган. Без әле бүгендә кешеләрне яшәртү проблемасын хәл итә алганыбыз юк, дип профессор башын кагып алды. Алар тыкрыкка борылдылар һәм иске стильдә салынган зур таш йортның подъездына керделәр. Борылышы сайын канатлы фәрештә балалары басып торган киң һәм сөзәк ак мәрмәр баскычтан иң өске катка менә башладылар. Тын кыса Гөлшәһидә, дип зарланды профессор бераз менгәч тә туктап. Пальто якасын ычкындырды, төймәләрен шиште, сырлы батареяга кулы белән кагылды. Бүген ярыйсы ягалар икән. Югыйсә җылыга туйдырмыйлар. Элек ишектә английский йозак кына була торган иде. Хәзер звонок биргәч, эчтә шактый озак шалдыр-шалдыр килделәр. Ишек ачылуга кулына уклау тоткан, шактый картайган, ябыккан Фатихәттәй күренде. «Эй, генәем, кемне күрәм?» дип кычкырып җибәрде ул, уклавын төшереп. «Гөлшәһидәкәем, синме бу?» «Әлдә ярый, Гөлшәһидә, бәхетегез», диде профессор пальтосын сала-сала. Уклавы кулыннан төште Фатихәттәйнең. Югыйсә башыгызга кундыра иде. Хәзер ул бик усалланды. «Әбүзәр, валлаһи, әйтәсең дә инде.
Кеше чынлап торып ышанып куяр. Пәлтәңне кая шул кадәр пычраттың әле? Бердә карап йөрмисең инде, балакаем, диде дә профессорның пальтосын алып чөйгә элде. Шул элеккеге, бераз сукранучан һәм шәфкатьле Фатихәттә инде. Алгы бүлмәдә дә шул ук кәкре аяклы бәләкәй өстәл тора. Шул ук борынгы вешалка, шул ук телефон. Тик өстә шүрлекләр һәм шул шүрлекләргә йыллап-йыллап бәйләп куйган журналлар гына элек юк иде. Биек түшәмле иркен залга аяк баскач, Гөлшәһидә яшьлегенә кайтып кергәндәй булды. Аңа монда бер нәрсә дә үзгәрмәгән, гомумән, соңгы 4 елда булмаган кебек тоелды. Икенче бүлмәдән чыгып килгән Мәдинә апаны кочып алды. Ул да бер тик тә үзгәрмәгән күк тоелды аңа. Хәлбуки монда барысы да үзгәргән, дөресрәге, картайган, искергән иде. Идәнгә җәелгән келәмнең күп кенә урыннары кыршылган, люстраның бер калфагы бөтенләй ватылган, рояль өсте китаплар белән тулган. Элек Әбүзәр абзый рояль өстендә бер генә китап күрсә дә, культурасызлык билгесе дип ачулана торган иде. Ярты стенаны алып торган борынгы Венеция күренеше дә ничектер тыныкланган сыман. Ә көймәдә аяк өсте басып торган киң кырыйлы кара эшләпә кигән балыкчы агай да чүгә төшкән кебек. Бигрәк тә Мәдинә апа бирешкән. Аның чәче ап-пак булган, күзләре дә зәгыйфләнгән. Хәтта өстәлдәге чынаягын да капшанып кына ала. Китаплар саны исә элеккедән күп арткан. Элек китаплар шкафларда гына иде. Хәзер шкаф башларына өстәп шүрлекләр ясатылган. Алар да китап белән тулган. Элек бүлмәләрнең, бигрәк тә китапханәнең тәртибен Мәдинә апа бик нык карый иде. Хәзер Әбүзәр абзыйның кабинетында да элекке тәртип, элекке пөхтәлек юк. Диванның асты да, өсте дә китап белән тулган. Профессорның килгән бер кешегә мактанып күрсәтә торган төрле статуэткалары һәм вазалары, ул буларны бөтен Россия, бөтен Европа буйлап җыйган иде. Хәзер буй җитмәс җиргә шкаф башларына менеп утырганнар. Атаклы художникларның сирәк очрый торган миниатюралары да я кыйшайганнар, я урыннарыннан алынганнар. Тик фикус гөле генә агач хәтле булып үскән дә пальма түшәмгә кадәр күтәрелгән. Шулар ышыгында телевизор, әлег анда Мансур өстәле иде. Хатын-кызлар озак күрешми торганнан соң очрашкач сөйләнелә торган сүзләр белән мәшгуль арада, ирләр андый сөйләшүнең тәмен беләмени? Әбүзәр абзый коридорга чыгып, үзе кебек китап сөюче бер танышына шалтыратты. Һәм бүген Федор Шаляпинның сирәк очрый торган рәсемле басмасын кулга төшерүен сөйләде. Соңыннан яңадан олы якта җыелып, бергәләп озаклап чәй эчтеләр. Әбүзәр абзый әле дә чәйне үзенең бизәкле бәләкәй чынаягыннан эчә икән. Аның бал кашыгы да үзенә аерым, сабы ишеп ясалган бик нәфис көмеш кашык. Дуслары 50 еллык юбилеена бүләк иткән булганнар. Чәйне дә Фатихәттәй аңа аерым бәләкәй чәйнектә пешерә икән әле. Шикәрне дә алдан ваклап куя. Әбүзәр абзый шикәрне чәйенә салмый, элеккечә кабып эчә. Шулай тәмлерәк ди. Әбүзәр абзый чәй янында бик күңелле итеп сөйләшергә ярата торган иде. Бүген ул таркау. Әле шат сыман, әле уйга чума. Онытыла, аска карый, көрсенә. Туганый, авырмый торгансыңдыр бит, дип борчылып сорады Мәдинә ханым иреннән. Юк, туганый, бездә бүген кеше үлде, диде профессор, һәм бөкрәеп үзенең кабинетына кереп китте. Ә хатыннар Гөлшәһидәдән кемнең мәрхүм булуын сораштырдылар да, гадәттәгечә кайгырышып алып, сүзне тагын үз җайларына бордылар. Гөлшәһидә үзенең Акъярдагы тормышын бик үк сөйләргә теләмәсә дә, сөйләми булдыра алмады. Аз гына да кырын караш һәм кимсетү сизмәгәнгә, ул бер башлагач, күңелен туйганчы бушатты. Ничектер җиңеләеп киткәндәй булды. Ирләрнең киләчәге, хатын-кызларның үткәне яхшы дип сөйлиләр иде. Дөрес икән, Мәдинә апа җаным. 26 яшемдә узган гомеремне сагынып утырган чакларым яшь була, диде Гөлшәһидә тәмам ачылып китеп. Ирең ниндирәк кеше иде соң? Дип сорады Фатихәттәй. Булай кеше төсле иде кебек. Агроном,
Врач хәлен беләсез бит. Төне юк, көне юк, җаны ястык күрми дигәндәй, буранда да, яңгырда да, мәҗлес уртасыннан да, йокыдан уятып та алып китәләр. Өйгә кайчан кайтасыңны да белмисең. Башта кызганган булды, аннары каш җыера башлады. Актыктан, бу эт тормышы миңа ошамый. Икенең берсен сайла, я мин, я больница, диде. Балаң бармы? Юк, диде Гөлшәһидә әкрен генә. Үз күңелен бушатканнан соң, Гөлшәһидәнең Мансур турында сораштырасы килде. Ничек тора, бәхетлеме? Бала чагасы бармы? Кайткан дигән хәбәре кайдан чыккан булган? Ләкин ул олылар кебек тартынмый нитми сораштыра алмый иде шул. Ә карчыклар үзләре Мансурны нигәдер телгә дә алмадылар. Гөлшәһидә кайтырга җыена башлагач, җибәрмәделәр. Әле сөйләшеп тә туймадык. Үзебездә генә кунарсың диделәр. Аксюша түти тулыга кайтып киткән икән. Аңа бик ияләшкән булганнар. Ул киткәч, өй эче буш сыман тоела икән. Әбүзәр абыеңны да әзрәк кызган, диде Фатихәттәй. Югыйсә, больницасында үлем бетем булганда, ул бик каты борчыла. Кеше белән кайгыны үткәреп җибәрү ансатрак аңа. Шуны гына көткән кебек, Әбүзәр абзый Гөлшәһидәне кабинетына чакырып алды һәм өстәл тартмасыннан журнал чыгарды. Әмма үзе журнал турында түгел, Әнисә Чибәркәева турында сөйли башлады. Аны коткарырга мөмкин иде. Анатым минем фикеремне тулысынча раслады. Әнисә агуланудан һәм куркудан үлгән. Больницада, янында врач була торып. Профессор бөтен гәүдәсе белән калтыранып куйды. Мондый хәлне больницада гомер буе эшләп тә күргәнем юк иде. Акылга сыймый. Миңа калса, без инде Маһирә ханым белән Әнисәнең күңеленә ачкыч таба башлаган идек. Шуннан соң аның кинәт үзгәрүе, безгә бөтенләй ышанмавы. Профессор ак башын чайкап алды. Моның сәбәбе булырга тиеш. Әмма барыннан да бигрәк мине Сәләх борчый Гөлшәһидә. Ак халат астында таш бәгыр. Бу ваба кебек куркыныч нәрсә. Кеше аңа җанын ышана, үз бәхетен, семьясының бәхетен ышана. Ә ул вакытында Сәләхетдингә карата мин дә йомшаклык күрсәттем. Үз сүземдән ныктырмадым. Ә хәзер шуларның ачы җәзасын татыйм. Бу җәза минем өчен, Гөлшәһидә, 1000 шелтәдән дә авыррак. Профессор ике кулы белән башын кысып өстәлгә таянды. Берничә тапкыр бик тирән итеп көрсенеп алды. Гөлшәһидә аны тынычландырырга тырышып карады. Әбүзәр абзый башын гына чайкады. Юк инде, юатмагыз, Гөлшәһидә. Гомерем буе онытасым юк моны. Профессор өстәлдә яткан журналын кулына алды. Ни өчен бу иске журнал монда ята дигәндәй, аңа озак кына карап торды. Аннары исенә төшерде ахырсы. Башын күтәрде. Мин сезнең мәкаләгезне элек тә укыган идем. Кичә тагын бер укып чыктым. Күзәтүләрегез, Гөлшәһидә, игътибарга лаеклы. Мин монда җитди фәнни тикшеренү өчен матур орлыклар күрәм. Сезгә аспирантурага керергә кирәк. Моннан 1 ел чамасы элек медицина журналында Гөлшәһидәнең йөрәк тамыр системасы авырулары турындагы күзәтүләре басылып чыккан иде. Бу мәкалә буенча Гөлшәһидә вакытында байтак кына врачлардан хатлар да алган иде. Ләкин шуннан соң ул аның турында онытты. Ә профессор күр, исеннән чыгармаган. Алай гына да түгел. Ул анда дәвам иттерерлек кыйммәтле орлыклар да күргән. Бу кадәресен Гөлшәһидә һич тә көтмәгән иде. Юк, аспирантура турында хәзер мин хыялланмыйм инде, Әбүзәр абзый, диде ул уңайсызланып. Сезгә ничә яшь соң? Дип кырыс кына сорады профессор. 26 белән барам. Шул яшьтә хыялланудан туктамакчы буласызмы? Уялмыйча. Мин сездән 2-3 тапкыр картырак, әмма хыялланудан туктаганым юк. 100-гә җитсәм дә туктамаячакмын. Чөнки кеше хыялланудан туктадымы, яшәүдән туктады дигән сүз. Икенче кабатлыйсы булмагыз моны. 35-тә сез инде докторлык диссертациясына утырырсыз. Мин сезгә ышанам.
Сөз бигрәк, Әбүзәр абзый. Юк, мин хәзер инде башка. Буш сүз, дип белдерде профессор. Киләсе елга аспирантурага әзерләнегез, менә шул. Без әле бу турыда аерым сөйләшербез. Мин сездән Асияны җентекләп күзәтеп баруны үтенәм. Бу сезгә киләчәктә бик кирәк булыр. Иртәме, соңмы, без йөрәк тамыр системасы авыруларында җиңәргә тиешбез. Бу төндә Гөлшәһидәнең күзенә йокы кермәде. Берничә минут эчендә профессор аны әллә нишләтте. Бөтен күнегелгән тормыш тәртибенең астын өскә китерде. Шулай ук бу мөмкин хәлме? Бу минем киләчәгемме? Кеше күңелен искәртмәстән генә шулай канатландырырга ярыймы? Соңыннан шундый биектән мәтәлеп төшәргә туры килсә? Гөлшәһидә Фатихәттәй бүлмәсендә диванга яткан иде. Залда да, кабинетта да, Әбүзәр абзыйларның йокы бүлмәсендә дә утлар сүндерелгән. Залдагы борынгы сәгать йомшак кына итеп төнге 3-не сукты. Шуның артыннан ук анда ут кабынды. Аяк тавышы ишетелде. Аннары аяк тавышы тынды. Ут янып калды. Әбүзәр бу, диде уянып киткән Фатихәттәй шыпырт кына. Кайчакларда ул йоклый алмаса, Мансур өстәлендәге утны кабыза да, яткан килеш фикус яфраклары арасыннан шуңа карап тора. Мансурым утыра кебек тоела дип әйтә. Шуның белән юана мескен. Мансурны бик сагына ул. Гөлшәһидә кинәт стенага борылды да, мендәр читен тешләп, тавыш чыгармыйча гына еларга тотынды. Ак чәчәкләр. Икенче бүлек. Пальма кыяклары, җәлпәк фикус яфраклары арасыннан язу өстәлендәге яшел абажурга карап, Мансурның бала чаклары турында уйлый-уйлый, Әбүзәр абзый йоклап та китте. Ләкин тынычсыз иде аның йокысы. Соңгы елларда ул гомумән рәхәт, татлы йокыны белми башлады. Я саташа, я бастырыла, я төшендә дә көндәлек больница эшләре белән әвәрә килеп алҗы бетә. Тик кайбер төннәрдә генә ул тыныч, тирән йокыга тала, һәм төшләр күрсә дә иртән торуга үзен бик әйбәт хис итә. Башы да уртмый, гәүдәсе дә җиңел. Кайчак шундый тыныч йокылы төннәрдә, өндә ни хәтле баш ватып та очына чыга алмаган, теге яки бу мәсьәлә төшенә шул хәтле бер ачыклык белән иңә, өендә койрыгын тоттырмаган фикер шул хәтле өстә ялтырап ята. Уянгач, аны тиз генә кәгазьгә беркетәсе һәм әлбәттә гаҗәпләнәсе генә кала. Бүген Әбүзәр абзый гап-гади төш күрде. Имеш, алар Мансур белән Идел ярында утыралар. Мансурның 5-6 яшьлек чагы. Ялан аяклы, кыска ыштанлы, кояшта каралы беткән ут күк шаян малай. Мансур Мәдинә ханымның бер туган сеңлесенең улы иде. Әнисе һәм әтисе үлгәннән соң, Мәдинә апа 4-5 яшьлек Мансурны Уфадан Казанга алып кайтты һәм аны үзләренә уллыкка яздырдылар. Әбүзәр абзый бала җанлы кеше булганга, Мансурны бик яратты. «Дәвәти!» дип кычкыра имеш кояшта янып беткән Мансур. «Әйдә аргы якка йөзеп чыгабыз!» Һәм алар рәхәт җылы суда икәү генә янәшә йөзеп китәләр. Ул да булмый, Әбүзәр абзый мылтыгын иң башына асып сунарга чыга. Кама буе, киң тугайлар, әрәмәлекләр, берсеннән-берсе матур вак-вак күлләр. Таң атып килә. Камышлар өстендә ак томан йөзә. Актырнак Әбүзәр абзыйның яраткан ау эте шул томан эченә кереп югала да тагын килеп чыга. Әнә ул колакларын торгызып, бер аягын күтәргән хәлдә сын кебек катып калган. Әбүзәр абзый мылтыгын кулына ала һәм берничә адым атлауга күл читендә йөзгән үрдәкләрне күрә.
Үрдәкләр бөтен төркемнәре белән һавага күтәреләләр. Әбүзәр абзый атып җибәрә. Әрәмәлектән кулына таяк тоткан Мансур атылып килеп чыга. «Эй, Дәүәти!» – ди ул. «Шундый якыннан атып тидерә алмадың. Ә мин аларны таяк белән дә бәреп төшерә ала идем». Әбүзәр абзый башын иеп уялып басып тора. Малайның авызына йозак салмасаң, ул әле өйгә кайткач та Дәүәтисенең 2 адымнан атып та үрдәкләргә тидерә алмавын сөйләп йөрер. Юк, алар Сунарда түгел, Ригада имеш. Диңгез буендагы ак кымлыктан кулга-кул тотышып икәү баралар. Мансурның өстендә матроска. Ул ялан тәпиләре белән суны чыпылдатып инкрыйдан атлый. Биредә су тирән түгел. Дулкыннар үзләре аяк астына кереп кымны шыбырдатып уйныйлар. Әбүзәр абзый ком өстеннән бара. Ком тап-такыр, әйтерсең асфальт. Кич, кояш байып килә. Офыкка кадәр җәелеп киткән диңгез өсте тимгелләнеп тора. Бер читтәрәк суда алсу ак болытлар шәүләсе чагыла. Кояш яктырткан урыннар алсу, кызыл, җете кызыл булып тора. Әйтерсең диңгез уртасында бик зур учак якканнар. Яр буендагы агачларга да алсу төс яккан. Алар гүя кояшның китүенә буйыгып, моңланып утыралар. Ә яр буендагы кафеның тәрәзәсе исә шул хәтле көчле балкый. Әйтерсең диңгезгә бер кырые белән батып барган кояш, икенче кырые белән шул тәрәзәдән 1000 мәртәбә артык ялтырап чыгып килә. Су өстендә акчарлыклар оча. Ял итүчеләр аларга ипи кисәкләре чөяләр. Мансур да Дәүәтисеннән ипи сорый. Әбүзәр абзый кесәсеннән бер телем чыгарып Мансурга бирә. Малай аны сындыра да һавага ыргыта. Акчарлыклар күз ярмәс тизлек белән ипи кисәкләрен суга төшермичә эләктереп алалар. Айруча җитезлек күрсәткәннәрен Әбүзәр абзый мактый. «Монысы егет икән, күрдеңме? Нинди җәһәт эләктерде!» Мансур рәхәтләнеп көлә. Ә тегесе Дәүәти йомыкый, авызындагын алдырды. Төш өчен вакыт та, ара да кыенлыклар да юк. Менә алар Займищедагы дачаларында катыкка манып кайнар коймак ашап утыралар. Фатихәттәй тагын да кайнарракларын китереп тора. «Пешкәкләмичә генә ашале, өстәл артында булай пешкәкләнү килешми, әдәпсез малай дип әйтерләр», дип үгетли Мәдинә ханым малайны. «Кайнар еш авызны пешерә». «Әзрәк суынсын, ашыкма. Ашыйсы килә». Займищега алар ел сайын май аенда ук чыга торганнар иде. Һәм көзге яңгырлар башланмыйча кайтмыйлар иде. Займищены бигрәк тә Әбүзәр абзый ярата иде. Авыл янында гына су тибрәнеп тора. Таң сызылган вакытларда яки кичен кояш байыганда текә яр кырыена утырып иделгә карасаң, андагы матурлыктан, андагы хузурлыктан күзләргә яшь килә. Ул көзге кебек шып-шома су үсләре, ул кызларның кисия шарфы кебек җиңел ак томаннар, ул су эченнән яшел бүрек кебек кенә күренеп торган әрәмәле утраулар, ул очып килеп шунда төшә торган киек үрдәкләр, ул еракта тын гына, моң гына узып бара торган ап-пак пароходлар, коңгызга охшаган тәбәнәк буксирлар, озын баржалар, саллар. Аргы якта турыда пустые маркваши. Арырак яр буе марквашын, аннан да арырак еракта күксел томан эчендә Зөя крепостен шәйләргә мөмкин. Ә төнлә иделдә үзенә бер төрле серле тормыш башлана. Яшелле, кызыллы, сарылы утлар бер күренәләр, бер сүнәләр, тагын кабыналар, тагын сүнәләр. Төне буе алар шулай үзара күз кысышып нидер сөйләшәләр. Ә таң аткач, ул утлар әкияттәге пәри утлары кебек кайдадыр куышларда посып, көн озын яшеренеп торалар да, төн булгач, яңадан йөгереп килеп чыгалар һәм тагын таңга кадәр күз кысышып мәш киләләр. Күр бу төш дигәнне, чалбар балакларын тез тиңентен сызганган, иң башына пар ишкәк салган, салам эшләпәле, ялан аяклы Әбүзәр абзый иделгә балыкка төшеп бара. Юк, Әбүзәр абзый су буенда түгел, ул инде үзенең больницасында. Ак халатының чабуларын җилфердәтеп коридор буйлап ашыгып атлый имеш. Артыннан бер төркем чит ил врачлары ияргән. Делегация. Ышанмыйсызмы? Булмас дисезме? Пропаганда гына дисезме? Профессор бер палатаның, икенчесенең, өченчесенең, дүртенчесенең ишекләрен кайырып ача. Карагыз, күрегез, палаталар буш,
бер авыру да юк. Кая китеп беткәннәр дисезме? Түләү бик кыйбат булганга керә алмый торганнардыр дисезме? Юк, без барлык авыруларны түләүсез дәвалыйбыз. Әгәр кайсыгыз булса да дәваланырга тели икән, рәхим итегез, хәзер салабыз. Безнең үз авыручыларыбыз юк, әфәнделәр. Мөгъҗиза? Юк, әфәнделәр. Бу мөгъҗизадай эш булса да, сез уйлаган мөгъҗиза түгел. Бу Совет илендә киң күләмдә, бөтен халык күләмендә алып барыла торган профилактиканың гүзәл нәтиҗәсе. Хай, кайда булай колакны ярып сызгыралар? Мансур шаяндыр инде. Фатихәт тә кичә базардан балчык ат алып кайткан иде. Шушы атның койрыгына өреп бер туктаусыз сызгырып йөри бит юньсез малай. Кинәт профессор уянып китте. Телефон шалтырый иде. Ул тиз генә урыныннан торып, иңенә халатын салды да, аягына чүәкләрен киеп залга чыкты. Мансурның өстәлендә янып торган яшел утка гаҗәпсенеп карады. Бу утны үзе яндырып, шул яшел утка карый-карый уйланып йокыга китүен оныткан иде. Әйе, тыңлыйм, диде профессор әкрен генә, һәм йоклап ятучыларны уятмас өчен трубканы учы белән каплап торды. Әйе, нинди чаралар күрдегез? Я, нәтиҗә. Машина җибәрегез. Хәзер үк. Йылы-йылы йокыга киткән Гөлшәһидә дә профессорның телефоннан сөйләшү тавышына уянды. Ул профессорның борчулы тавышын, машина җибәрегез дигән сүзләрен ишетте. Тагын кайсының хәле начарланды икән? Гөлшәһидәнең күз алдыннан авырулар берәм-берәм үтеп киттеләр. Аннары ул урамда улаган җилгә колак салды. Тәрәзә пыялалары юеш, әллә кар, әллә яңгыр ява. Юрган астыннан кулын сузып, утыртма лампаның төймәсен басты. Ут кабынды. Сәгатькә карады. 4 тулып 5 киткән. Гөлшәһидә урыныннан торып алгы бүлмәгә чыкканда, профессор инде пальтосын кия иде. Мин дә сезнең белән барам, Әбүзәр Гиреевич. Төне бигрәк ямьсез, диде Гөлшәһидә. Кирәкмәс, ятып йоклагыз. Юк, юк, мин сезнең белән барам, Әбүзәр Гиреевич. Гөлшәһидә пальтосын, башлыгын киде. Мондый төндә бер үзегезне ничек җибәрим ди? Профессор артык каршы килмәде. Ишекне әкрен генә ябып баскычка чыктылар. Биредә ярым караңгы, тын һәм салкынча иде. Кинәт Гөлшәһидә профессорның кулына ябышып, куркып, «Кем ул анда?» дип кычкырып җибәрде. Аркасын батареяга терәп, бәләкәй чемодан өстендә утырып торган кеше тавышка башын күтәрде. Аннары тиз генә аякка басты. Пальто якасын күтәргән, йөнтәс бүреге күзләренә үк төшеп тора. Озын таза ир. Сукса, үтерәчәк. Мин, диде кеше. Гөлшәһидә шунда ук Мансурның тавышын таныды. Буе-сыны танырлык түгел иде. Әбүзәр абзый да аны тавышыннан гына таныды. Карт бу көтелмәгән хәлдән хәтта чайкалып китте. Синме бу, Мансур? Диде чак кына калтыраган тавыш белән, һәм күрешергә кулын сузды. Исәнме, саумы, улым? Нишләп өйгә кермисең? Поезд бик соңга калды. Сезне борчымас өчен. Туган йорт бусагасында бер кайчанда соң булмый. Өйгә кер. Безне гафу ит, больницага чакыралар. Исәнмесез? Диде Мансур агарынып басып торган Гөлшәһидәгә. Мин сезне куркыттым бугай. Аяк асты тәмам бозлавык булган. Машина як-якка чалулап бара. Күрдә тор, я берәр баганага барып бәреләчәк, я чокырга капланып төшәчәк. Караңгы, кар катыш яңгыр ява, берни күренми. Анда караңгы баскычта әллә кайлардан, әллә нишләп кайткан якында, ят та Мансур калды. Алда, больницада кемдер үлеп ята. Гөлшәһидәнең уйлары шушы ике нокта арасында айкала. Әле баскычка, әле больницага сикерә, һәм ул буларның кайсысы турында уйлавын да тәгаен генә белми. Нигә барды икән бүген профессорларга? Нинди гөнаһ шомлыгы тартты аны? Тулай торагында ятса, бу искә төшерүләр дә, хыял очышлары да, төнге елаулар да, шушы серле төнге очрашу да берсе дә булмас иде бит. Хәзер инде яралардан яңадан кан саркый башлар. Кемгә кирәк бу газаплар? Нигә Гөлшәһидә аның белән калмады? Бу мөмкин иде бит. Юк,
Бер кискән икмәк ябышмый. Мансур инде йөрәктән кисеп ташланган кисәк. Ул чагында ни өчен Гөлшәһидәнең йөрәге булай әрнисең? Үзең дә елыйсыңдыр әле, Диләфрүзнең шул сүзләре кылт итеп исенә төште. Кызарды. Елый шул. Канлы яшь белән елый Гөлшәһидә. Профессор башын күкрәгенә салындырып утыра. Кем турында уйлый икән ул? Әллә аның да уйлары больница белән караңгы баскыч арасында айкаламы? Кинәт профессор кабаланып сәгатенә карап алды. Бик әкрен барабыз, Кузьмич. Юлы бит нинди, Әбүзәр Гиреевич? Машинаны харап итәргә мөмкин. Кеше турында уйларга кирәк, Кузьмич. Шофер машинада да кешеләр бар дип әйтмәкче иде дә, тыелып калды. Кемнең хәле начарланып киткән, дип сорады Гөлшәһидә. Исмәгыйльнең. Гөлшәһидә Исмәгыйльнең бу дөнья кешесе түгеллеген, медицина инде аңа бер нинди дә ярдәм күрсәтә алмавын белә иде. Аның бары тик сызлануларын гына вакытлыча киметеп торырга мөмкин. Моны исә һәр врач, һәр сестра булдыра ала. Ә профессор шушы авыру янына төн димичә, кар-буран димичә үзе бара. Нәрсәгә ышана ул? Кинәт машина туктады. Фарлар яктысында больница коймасы күренде. Алар машинадан төштеләр. Гөлшәһидә профессорны култыклап алды. Парадныйда Гөлшәһидә үзе профессорның киемен салдырды. Санитарка халатлар бирде һәм профессор төймәләрен дә төймәләмичә ашыгып, буш баскычтан менеп китте. Аларны тып-тын коридорда Маһирә ханым белән дежурдагы врач каршы алды. Аларның кыяфәтләре үк хәлнең үтә күңелсез булуын әйтеп тора иде. Үлде, диде Маһирә ханым әкрен генә. Исмәгыйльнең өстенә ак җәймә япканнар. Профессор җәймәнең бер читен күтәрде. Мәрхүмнең йөзе тыныч һәм тантаналы. Гүя ул бик күп еллар газапланганнан соң беренче тапкыр татлы йокыга талган иде. Врач бүлмәсендә профессор өстәлгә таянып утырды. Аңа карарга кызганыч иде. Ул гүя күз алдында картаеп, кечерәеп китте. Гөлшәһидә профессорның хәлен башкалардан яхшырак аңлый иде. Әгәр баскычтагы очрашу 1-2 минутка тоткарламаса, юл бу кадәр әшәке булмаса, алар әле килеп тә өлгергән булырлар иде. Ни бары 10-15 минутка кичектеләр. Соңга калу врач өчен бигрәк тә үкенечле. Кайтыгыз, Әбүзәр Гиреевич, диде Маһирә ханым профессорның үзе өчен борчылып. Профессор авыр гына урыныннан торды. Исмәгыйльнең хатынына үзем әйтермен, диде ул. Түбәндә аңа киенергә булыштылар. Ә сез, дип сорады профессор Гөлшәһидәдән. Мин кайтып тормыйм инде, Әбүзәр Гиреевич, сәгать 6 була. Менә Маһирә апа кайта, ул сезне узатып куяр. Юк, Гөлшәһидә, әйдәгез. Сез хәзер безгә бик кирәк. Бик. Гөлшәһидә бераз икеләнеп торды да пальтосын киде. Ул Мансурны күрергә тели дә, аның белән кабат очрашудан курка да иде. Ак чәчәкләр. Өченче бүлек. Дөп итеп ишек ябылуы һәм кузгалып киткән машина тавышы тынгач, йокыга талган зур таш йортның баскычында яңадан тирән тынлык урнашты. Бу тынлык шундый көчле иде. Баскыч тәрәзәсенең кайсыдыр иң өске өлгесендә замазкасы кубып төшкән пыяланың башта яхшы ук көчле, аннары әкренәйгәннән әкренәя барган зыңгырдавы бер мәл аерым-ачык ишетелеп торды. Баскыч ярым караңгы һәм буш иде. Зур байларның борынгы йортларында гына очратырга мөмкин булган киң һәм сөзәк ак мәрмәр баскыч тынык кына ялтырый.
Кулларында шәмдәл тоткан канатлы фәрештәләр кайгырышкан кебек башларын иеп басып торалар. Кайчандыр аларның шәмдәлләрендә шәмнәр дә янган. Хәзер бөтен баскычны кайдадыр югарыда җемелдәгән бер электр лампочкасы гына яктырта. Бүреген кулына тоткан Мансур, парадный ишеге ябылып, машина китеп баргач та, әле берничә минут урыныннан кузгала алмады. Әйтерсең, ул тораташка әверелгән иде. Әйтерсең, ул төш күрә иде. Әгәр профессор квартирасыннан бер үзе генә чыкса, яки алырга килгән шофер белән булса, ул моңа гаҗәпләнмәс иде. Профессорны кич димичә, төн димичә авыру янына алып китүләрен Мансур кеше яшьтән белә иде. Әмма Гөлшәһидә, ул бит авылга киткән иде. Ничек ул бүген биредә? Профессорны алырга килдеме, әллә биредә торамы? Ишек бикле иде. Звонок төймәсе иске урынында күренми. Тик ишеккә беркетелгән ак эмальдәге профессор Әбүзәр Гиреевич Таһиров дигән язугына Мансурның ялгышмавын, нәкъ кирәкле ишек төбендә басып торуын әйтә иде. Ләкин ишекне дөбердәтергә кулын күтәрә алмады. Башын иеп бераз басып торганнан соң, кире борылып, әкрен генә аска төшә башлады. Чат сайын фәрештәләр аңа шәмсез шәмдәл суздылар. Чемоданы янында ул туктады. Күзләрен йомуы булды, күз алдына Гөлшәһидә килеп басты. Һәм күңелләре тагын да әллә нишләп китте. Эшләрен бераз җайлаганнан соң, Акъярга барып Гөлшәһидәне ерактан гына булса да бер күреп кайтырга күңеленнән ниятләп куйган иде ул. Ә тормыш аларны өенә кереп өлгермәс борын ук очраштырды. Ул моны һич тә көтмәгән иде. Аптырап калды. Шуңа охшашлы бер хисне Мансур моннан 4 ел элек Гөлшәһидә авылга китеп баргач бер кичергән иде. Ләкин ул чагында Мансур моның сәбәбен аңлый алмады. Югыйсә аның бик зур эштән, имтиханнардан котылган бәхетле чагы иде. Дипломы кесәсендә, тагын ни кирәк кичәге студентка? Ә аңа чамасыз авыр, эче пыша. Күңеле нәрсәдер юксына. Мансур беренче курстан ук бик яхшы укыды. Врачлар өчен кирәкле сәләт, җитезлек, салкын канлылык һәм мөстәкыйльлек аңарда бик иртә күренде. Хирургия белән аеруча кызыксынды. Хирургия кафедрасы каршындагы фәнни түгәрәккә язылды һәм институтны тәмамлаганчы аның бер генә утырышында калдырмый йөрде. Аның бармаклары скрипач һәм пианист бармаклары кебек җитез һәм сизгер, күзе аучыларныкы кебек үткен иде. Ул зур художниклардай иң нечкә төсләрне дә аера белә һәм шелтәр бәйләүче кызлар кебек эшләгән һәр эшен пөхтә башкара иде. Әйбәт хирург булачак, диделәр өлкән хирурглар, һәм кафедра аңа аспирантурада калырга тәкъдим итте. Дәват исе моңа каршы килде. Башта берничә ел практик врач булып эшләү хәерлерәк, аспирантура аннан соң да качмас диде. Мансур бу ике тәкъдимнең һәр икесенә дә риза иде. Ул аларны бер үк максатка илтә торган ике юл дип карады. Димәк, бу яктан да аның җан тынычлыгын җуяр өчен сәбәп юк иде. Тагын нәрсә соң? Гөлшәһидә? Әйе, Гөлшәһидә һәйбәт кыз. Ләкин Мансурга калса, дөньяда аңардан башка да яшәп була әле. Хисләр нечкәргән, күңелләр дулкынланган хәтәр бер минутта булып алган хәлләр, алар яшьлек исәрлеге генә. Шулай булгач, нигә аларны яңадан кабатларга? Нигә хөрмәт иткән кешеңне гомергә бәхетсез ясарга? Инде Мансурның үзенә дә мәгълүм булмаган ниндидер сәбәпләрдән эче пыша башлый икән, Займищага чыгып китәргә, анда да күңелсез булса, кире Казанга кайтырга мөмкин. Ниндидер яшерен теләк аны Идел буена алып бара икән. Ул үзе дә сизмәстән Федосеев дамбасына килеп чыга икән. Кемнедер көткән сыман баштан башка бер ялгызы сызгырып йөри икән. Эш пошуын таратыр өчен берәрсенең җилкәнле көймәсенә утырып, Казанка буйлап китеп барырга, иптәшләре туры килмәсә, бакчага менеп, текә яр кырыенда хәтирәле урындыкка утырып, елга киңлеген хозур кылырга мөмкин. Һәм ул шулай эшләде. Ләкин күңеле тынычлык таба алмады. Көннәрнең берендә шушы Федосеев дамбасы буйлап күңелсез уйларга батып арлы-бирле йөргәндә, инде берничә ел күрмәгән таныш кызы Илмираны очратты. Алар Мансур институтка кергән елны танышканнар иде. Илмира 2нче курста укый иде инде.
Әмма Мансур гәүдәгә таза, Илмира киресенчә ябык булганга, аларның яшь аралары һич тә сизелми иде. Җитмәсә, Илмира кыска гына чәчен 2 толым итеп ак лента белән үреп йөри. Булса аны бөтенләй баласымак күрсәтә иде. Хәзер дә Илмира буйга-сынга, төскә башка әллә ни үзгәрмәгән. Тик чәчен соңгы мода буенча кыска итеп кистергән дә, кигән киемнәре затлырак. Бу көтелмәгән очрашуга икесе дә бик шатландылар. Дамбу буйлап бик озак сөйләшеп йөрделәр. Яңадан очрашырга сүз куештылар. Илмира Казанда узып барышлый гына, дөресрәге, ялдан кайтышлый гына туктаган икән. Ул инде 2нче ел төньякта врач булып эшли. Төньяк турында Илмира бик яратып һәм сокланып сөйләде. Аныңча, дөньяда төньяктан да матур җир юк. Аныңча, иң көчле романтикада, иң кыю эштә, иң көчле кешеләр дә, хәтта иң көчле хисләр һәм мәхәббәт тә бары тик төньякта гына. Мансурның Казанда калачагын белгәч, Илмира бик нык гаҗәпләнде һәм сызылып киткән туры кашларын җыерып: "Минемчә, безнең заманның яшь кешесе үз юлын үзе салырга, әти-әнисе яки туган-тумачасы артына яшеренеп коммунизмга бармаска тиеш", диде. Җилгә каршы кемнәрнеңдер аркасына ышыкланып бару, хурлык, үзеңне алдан ук тар кабыкка төрү, канатларыңны алдан ук кисү, вак мишан тормышына алдан ук әзерләү. Бигрәк тә типсә тимер үзәрдә егетләргә посып яту килешми минемчә. Мансур гамьсез генә сөйләшеп йөргән кыздан мондый сүзләр көтмәгән иде. "Мин андыйлардан түгел", дип мыгырданып кына җавап кайтарды. "Ә үзең Казанда каласың", дип шунда ук чәнчеп алды Илмира. Җил аның муенына ураган юка шарфының очларын җилфердәтә, күзләре кысыла төшкән. "Көйләнгән юлдан бару ансат ул, Мансур. Ә анда бар да яңа баштан төзелә. Анда үзеңә юл ярырга кирәк. Куркаклар, әниләренең итәкләренә тотынып яшәүче тәтиби егетләр анда бармый да. Син дә өеңә тизрәк кайт", диде кинәт Илмира, Мансурга таба борылып, һәм сүтелер-йыртылыр дип тә уйламыйча өстәде: "Я озак йөрисең дип ачуланырлар үзеңне". Мансур сер бирмәскә, барысын да уенга борырга тырышты. Илмираны бокс ярышын карарга чакырды. Үзенең бер нәрсәдән дә курыкмавын күрсәтергә теләде. Илмираның күзләре ычкынланып китте. Ул бокс карарга барырга риза булды. Ләкин Мансур, никадәр генә тырышмасын, иптәше аны беренче раундта ук дөмбәсләп ташлады. Хурлыкка калган егет шуннан соң Илмира белән кабат очрашмаска булды. Ләкин Илмира үзе аны эзләп тапты һәм ярым мыскыллы тавыш белән: "Нихәл, батыр сугышчы, нигә качтың? Әллә миннән дә бәреп егар дип куркасыңмы?" дип үртәп көлде. Мансур эндәшмәде, ләкин аның колаклары ут кебек яна иде. Су буена төшкәнче алар сөйләшмәделәр. Биредә Мансур Илмираны көймәдә йөрергә чакырды. "Утырмыйм", диде Илмира көлеп. "Я батырырсың, сиңа ышаныч аз". "Дөрес сизенгәнсең икән", дип Мансур да мыскыллы тонга күчте. "Нәкъ елга уртасында бер упкын бар. Шунда җиткәч, чыннан да суга ташламакчы идем үзеңне". "Алайса әйдә, миңа суга батып үләргә язган икән, язмыштан узмыш юк", диләр. Һәм кыз көймәгә беренче булып кереп утырды. Җил җилкәнне киерде. Көймә шактый кызу йөзеп китте. Илмира бер кулын суга тыгып бара. Кысыла төшкән күзләре шаян елмаеп һәм сынаучан карый. Мансурның исә чырае караңгы, иреннәре кысылган. "Я, теләгеңне үтә, Стенька Разин, шах кызын суга ташла", дип кычкырып көлде Илмира. Аннары икенче тавыш белән өстәде: "Тәтиби егетләрнең серкәләре су күтәрми икән. Хәзер борыннары салына". Юк, Мансур үпкәләми иде. Ләкин ул ни эшләгәнен дә белми иде. Әйтерсең, бу юлы ул үзе суга бата. Ә Илмира? Ник ул булай җен кебек үчекли? Гөлшәһидәгә әйткәндәй, авызын ачмаслык итеп каплаганны көтәме? Ләкин егетнең теле әйләнмәде. Көньяк кояшында янып беткән бу кыска чәчле ябык кызның күгелҗем күзләрендә
тел ачтырмый торган ягымдылык белән кырыслык бергә кушылган иде кебек. Бу очрашуларның ахыры шуңа барып җитте. Бер көнне Мансур Мәдинә ханым белән Әбүзәр абзыйга төньякка эшкә китәсен әйтте. Бу көтелмәгән хәбәр өйдә чын-чыннан аптыраш тудырды. Яшь врачның берничә ел клиникада эшләве кирәк дип санаган Әбүзәр абзый ирләрчә сабыр һәм салкын канлы булып кала алса да, Мәдинә ханым бары тик кызгану хисенә генә бирелде. Мансурны акылсызлыкта, уйламый эш итүдә гаепләде. «Нужа иләген иләп үскән баламыни син?» – диде ул. «Син бит үз алдыңа бер генә көндә дөнья көткәнең юк әле. Харап булачаксың бит син анда». «Без икәү», – диде Мансур әкрен генә. «Юлдашың да үзең кебек бер исәрме?» «Юк, ул миннән акыллырак, Дәвани». «Ярый, акыллырак та булсын. Ләкин Казаннан чыкмаган яшьләр, сез төньяк турында ни беләсез? Кинода салкын карда йомшак мамык кебек кенә күренә ич». «Ул анда эшли инде». «Анда? Кем булып?» «Врач булып». Сүзне Мансурның авызыннан келәшчә белән тартып алырга кирәк. Кешечә менә шундый хәлләр дип тәртибе белән бер вакытта да сөйләп бирми. Тота да кайдандыр урта бер җиреннән каерып алып әйтеп куя. Аңласаң аңла, аңламасаң юк. Кинәт Мәдинә ханым нәрсәдер сизенгәндәй коты очып, «Иптәш дигәнең берәр хатын-кыз заты түгелдер бит?» – дип сорады. Мансур башын кагып куйды. Мәдинә ханым лап итеп урындыкка утырды да, ике кулын тезләренә чабып алды. «Эй, җүләр! Эй, сантый!» – диде ул кызганып та, битәрләп тә. «Аңа ир кирәк лабаса! Шуңа ул сине җен кебек алдалый!» Мансурның әле бер генә тапкыр да Илмирага андый ният белән караганы юк иде. Шуңа күрә дәү әнисенең бу сүзләре бик нык гаҗәпләндерде, ачуын чыгарды. Ләкин әдәп саклап, дәү әнисе белән сүз көрәштермәде. Бары тик, «Юк, мин алай дип уйламыйм, ул андый түгел», – диде. «Соң син хатын-кызның мәкрен белеп бетергән кешеме? «Дәвани, сез аны кимсетмәгез, югыйсә мин чыгып китәм», – диде Мансур урыныннан торып. Мәдинә ханым елый башлады. «Үстердек, хәзер инде сүз әйтергә дә ярамый». «Сабыр, туганый», – диде Әбүзәр абзый хатынын тынычландырып. Аннары Мансурны үз кабинетына алып кереп ишекне япты. «Утыр әле», – диде. Үзе дә янына диванга утырды. «Без ирләр. Әйдә ирләрчә сөйләшик, Мансур. Минемчә, син бу зур адымыңны уйламыйчарак эшлисең кебек. Син бу эшкә күңелең белән әзер түгел, шулаймы?» «Белмим», – диде Мансур турысын әйтеп. «Мин үз көчемнең чамасын белмим, Дәвати. Ә белергә кирәк. Иртәме, соңмы, барыбер белергә кирәк». «Дөрес, бик дөрес. Кеше үзенең чамасын белергә тиеш. Әгәр распределениегә хәтле синең шундый ниятең барлыгын белсәм, мин моны хуплар гына идем. Мин сиңа берничә ел практик врач булып клиникада эшләргә кирәк дип әллә ничә әйттем. Әгәр хәзер дә син шул максаттан чыгып эш итсәң, мин каршы бер сүз әйтмәс идем. Соң булса да уң булсын дияр идем. Әмма бу зур адымны очраклы танышкан хатын-кызга ияреп ясавыңны яклый алмыйм мин, Мансур. Бу очраклы түгел, Дәвати. Мин аны элек тә беләдер идем. Безнең институтны тәмамлаган кешеме? Юк, Мәскәүнекен». Профессор уйга калды. «Син аны яратасыңмы?» – дип сорады ул егеткә туры карап. Мансур тыныч кына башын чайкады. «Мин аңа хатын-кыз итеп карамыйм. Ул минем өчен турылыклы бер юлдаш кына». Бу яшьтә Мансур кеше табигый теләкләрдән кача алмый. «Мин синең ул якларыңа керергә теләмим. Бер соравым бар. Гөлшәһидә белән арагыз ничек?» «Бер ничек тә түгел», – диде Мансур. Ләкин йөрәгенең кай җиридер әрнеп куйды, йөзенә алсулык йөгерде.
Диде профессор иренен тешләп. Бәлки, иртәгә сөйләшербез. Бүген синең сөйләшәсең килми шикелле. Ихтимал, артык дулкынлангансың. Безгә дә бераз акыл җыярга кирәк. Иртәгә мин китәм дәвәти. Шулай ук ашыгычмыни? Әйе, самолетка билетлар алынган. Министрлыктан идиләр. Бар да сөйләшенгән, приказ бар. Димәк, син бу эш белән байтактан бирле йөрисең инде. Ник безгә әйтмәдең? Вакытыннан элек борчысым килмәде. Безгә ул чагында профессор урыныннан торып ике кулын җәйде. Сөйләшеп торасы да калмаган икән. Әбүзәр абзый өстәлендәге китапларны бер урыннан алып икенче урынга куйды. Аннары кысан кабинет буйлап 2 адым алга, 2 адым артка атлады. Син безгә ул кызның исемен дә әйтмәдең, үзен дә күрсәтмәдең. Бу ничек була инде, Мансур? Мин гаепле түгел, ул үзе сезне күрергә теләми. Гаҗәп. Ни өчен? Сез аның хәтерен калдыргансыз. Мин? Димәк, мин аны белгән булып чыгам. Ни дип мин аның хәтерен калдырганмын? Сез аны имтиханнан кугансыз, сездән врач чыкмый дигәнсез. Шуннан соң ул Мәскәүгә күчкәнме? Ул үз сүзле. Әбүзәр абзый өстәл янындагы урындыкка утырды. Бармаклары белән өстәлне дөбердәтеп алды. Аннары урындык артына сөялеп, каядыр югарыга карап, «Ихтимал, шундый хәл булгандыр», диде. Мин медицинага талантлы, сәләтле, энтузиаст яшьләр генә килергә тиеш дигән карашта торам. Талантсыз, сәләтсез, җиңел кешеләр дипломнары булуга да карамастан һәр өлкәдә аякка гер булып тагылалар. Медицинада алар зыян китерәләр. Без кеше белән эш итәбез, ә кешенең гомере бер генә. Кеше гомерен әрәм итү ансатның ансаты. Кайтарып алулары безнең кулдан килми. Аерым очракларда теге бу кешегә карата минем ялгышуым бик ихтимал. Мин әүлия түгел. Хатамны белсәм, гафу үтенүдән кимсенмим. Әгәр гафу үтенү белән генә барысында элекке хәленә кайтарып булса иде, диде Мансур кинәт башын күтәреп, һәм профессорга туры карады. Сез аңа ясаган борчуларны, әрнүләрне бер ничек тә кире кайтарып ала алмыйсыз. Шуңа күрә аның безнең өйгә килергә теләмәвен тәкәбберлек итеп түгел, аның моңа хакы бар дип карагыз. Тукта, диде профессор, ниндидер бер фикерен төгәлләргә җыенганда итеп. Син, ялгышмасам, ташка аш белән, минем усаллыкка каршы яхшылык белән җавап бирергә җыенасың түгелме? Юк, дәвәти. Кеше гаебен кеше йылмый. Төньяк аларны күз ачкысыз бураннары, аяктан егарлык җилләре, сулышны буа торган салкыннары, таң атуны белми торган озын төннәре һәм искиткеч төзелешләре белән каршы алды. Мансурның чырае караңгы иде. Үз йортына кайткан Илмираның ташып торган шатлыгы, дәрте аның күңелен аз гына да күтәрә алмады. Әледән-әле Гөлшәһидә күз алдына килде. Көлгән, елмайган, җырлаган яки биегән хәлдә дә түгел. Уйчанланып яки сагышланып утырган хәлдә дә түгел. Ә Казанка ярындагы текә тауга үрмәләп югары менгән хәлдә килде. Шушы күренеш күз алдында туган саен, Мансурның күңелендә әллә сагыш, әллә көенү, әллә тагын исеме дә билгеле булмаган бер тойгы уяна иде. Шундый минутларның берсендә Мансур боз каткан тәрәзә янында басып тора иде. Тышта, дөм караңгыда кыт очкыч буран кытыра. Әллә кемнәр төркемнәре белән тәрәзә төбенә килгәннәр дә өйгә кертүне сорап, үкерешеп елыйлар кебек. Мондый чакта ялгызлык аеруча изә. Дөрес, Илмира күрше бүлмәдә генә. Ләкин Мансурның Илмира янына керәсе килми. Күрәсең, дәү әнисенең хатын-кыз мәкерлеге турындагы сүзләре шулай да күңеленең кайсыдыр бер почмагында утырып калган. Алай гына да түгел. Әгәр Илмира чытлыклана башласа, җилбәзәклек күрсәтсә,
Мансур шунда ук аңа аркан борылыр һәм ул аның алдында һичбер ихтирамга лаек булмаган вак, буш бер кыз булып калыр иде. Шул ук вакытта Мансур инде Илмирага шактый ияләшә башлаган. Ул инде аның яшәвенең ниндидер аерылмас бер кисәгенә әверелә баруын сизә иде. Илмирасыз төньяк үтә күңелсез булыр иде төсле. Кыскасы, аның күңеле гаҗәп дәрәҗәдә язның беренче кар суларына охшый иде. Бер карыйсың, челтерәп агып китәр төсле, икенче карыйсың, мәңге эремәс боз булып каткан инде. Иң яхшысы, кая булса кинога, театрга яки клубка барасы, халык арасында, саф һәм намуслы кешеләр арасында буласы иде. Бераз уйлап торгач, ул урыныннан кузгалды. Тунын, колакчын бүреген киде, тышка чыкты. Ләкин төзелеш утлары түгел, гомумән 2 адымнан берни аерып булмый иде. Тирә-якны күзгә төртсәң күренми торган шомлы караңгылык баскан. Кар гына бөтерелә, җил генә сызгыра. Мансур ихтыярсыздан бер адым артка чикте. Гүя хәзер җил аны бөтереп алыр да, салкын кочагына кысып, шашына-шашына кычкырып, шүрәле кебек улап, чинап, әллә кайларга илтеп ташлар кебек. Мансур бу котырынган стихиягә шактый озак карап торды. Ләкин беренче секундтагы курку хисе үтте. Күңелен сирәк була торган бер хәл биләп алды. Әрсез һәм усал бер тантана белән кычкырасы килде аның. «Ха-ха-ха-ха! Көч сынашырга чакырасыңмы? Әйдә, мин әзер!» Һәм ул шушы тойгыга бирелеп булдырдан төште. Ләкин берничә адымнан соң ук ул өйне дә, юнәлешне дә югалтты. Бияләйләре белән йөзен каплап тагын берничә адым атлаган иде, җил аяктан бәреп йыкты. Мансур үзенең юләрлек эшләвен аңлады. Әмма күңелендәге үзенә дә аңлашылмый торган әлеге ачулы тантана аны торып алга атларга мәҗбүр итте. 100 адымда больница, 500 адымда гигант завод төзелеше. Нигә куркырга? Тиле кебек әле кычкырып хай-хайлап көлде, әле җыр башлады. Җил аны ниндидер коймага китереп кысрыклады. Салкын инде аны ныклап капшый башлаган иде. Ничек кенә булса да коймадан аерылмаска кирәклеген төшенде. Югыйсә, катып үләчәк. Ул инде кычкырмый, көлми иде. Коймага тотынып бара-бара өйне эзли башлады. Үз башына киенгән, кулына кесә фонаре тоткан һәм бик каты борчылган Илмира тәмам карга батып кергән Мансурны коты очып каршы алды. «Син акылдан яздыңмы әллә, юләр?» дип кычкырды ул. «Мондый буранда өйдән чыгалармыни? Бу сиңа Бауман урамы түгел? Кара, бурның битләрең аппак, ишеткәнсең бит!» Аннары алар өй алдына чыгып, кар белән Мансурның борынын, битләрен бик озак удылар. Ниһаять, хәлдән таеп, икесе 2 урындыкка утырдылар. Мансурның бите, борыны кыза, яна иде. Бераздан аңа яңадан баягы әрсез тойгы кайтты. «Мондай бәт икән!» дип Казаннан чыгып киткәннән соң беренче тапкыр бөтен йөзе белән елмайды. Аннары сикереп торып, радиоланы борып җибәрде һәм Илмира алдына килеп, «Әйдә биебез, Илмирочка!» диде һәм алар үз киемнәрен дә салмыйча парлап биергә тотындылар. Илмира белән Мансур бер коридорда аерым-аерым бүлмәләрдә торалар иде. Илмира инде тегесен монысын алырга өлгергән, Мансурның бүлмәсендә исә раскладушка, өстәл, 2 урындык һәм ящик өстенә куйган радио алгычтан башка берни дә юк иде. Соңгы вакытта ул китап шүрлеге ясады. Шул шүрлек астына стенага дәүәтисенең фоторәсемен кнопка белән беркетте. Эшкә бергә йөрделәр. Больница шактый зур, әмма авырулар аз иде. Монда халык нык, таза, юк-бар белән атлаган саен авырмый. Килгәннән бирле Мансур нибары вак-төяк 2 операция ясады. Элекке хирург әллә кайтырга бик ашкынгангамы, әллә бу егет үзе миннән алда ычкынмасын дип куркыпмы? Монда гел шулай, эше юк, акчасы килә тора. Авырулар борчымый, диде. Мин үзем моннан һич китмәс идем. Хатын Ленинградка кайтыйк дип кулак итен ашый. Сез артык минем ярдәмгә мохтаҗ түгел, мөстәкыйль эшли аласыз. Бик кирәк булса, Ленинградтан тәҗрибәлерәк хирургта чакыртырга мөмкин. Самолетлар очып тора ич. Күп тә үтмәде, больницага радиограмма килеп төште. Бәхетсезлек, ашыгыч рәвештә хирург чакырталар.
Мансур картага карады. Кайда бу поселок? Ян күршедә генә. Бездән туп-туры төньякка таба кара, диде Эльмира. Ян күрше. Кимендә 500 километр, дип кычкырып җибәрде Мансур. Эльмира елмайды. Ир-егетләр кылачы. Нинди бәхетсезлек икәнен дә язмаганнар ичмасам. Хирург теләсән инде очракка әзер булып барырга тиеш, диде Эльмира. Бераз уйлап торгач, мөгаен Мансурның аптыравын күрептер. Мин дә синең белән очам, диде. Һәм Мансурның мин-минлеген кимсетмәс өчен булса кирәк, өстәде. Мин анда күптән барырга җыена идем. Җай чыгуы бик яхшы булды әле. Аэродромга төшкәч, синоптиклар кисәтеп куйдылар. Давыл булырга тора, көтәргә кирәк. Моңа каршы Мансур бары тик анда авыру тилмерә, диде. Самолет канатлары астында очсыз-кырыйсыз ап-пак кар диңгезе җәелеп ята. Бер генә кара тапта күренми. Эльмира борынын җылы тун якасына төртеп сүзсез генә утыра. Башында да йөнтәс бүрек. Мансур аны Бохар мәчесенә охшатты. Балачакта шундый мәчеләре бар иде аларның. Кыз күзләрен кыскан. Әллә йокымсырый, әллә болай гына уйга калганмы? Бер дә курыкмый микәнни ул? Нәрсә уйлый икән ул? Мансурга чын мөнәсәбәте ничек икән? Гайбәтчеләр булса, әллә ниләр сөйләп бетерерләр иде. Ә бит Эльмира Мансурның кочагына керергә бер дә атлыгып тормый. Аның алдында аз гына да чытлыкланмый. Мансур сәгатенә күз төшерде. 15 минуттан барып җитәргә тиешләр. Һава аяз, самолет тигез оча. Давыл дигәннәре күрәсең кырыйдан узып китте. Ләкин Мансур төньякның мәкерлелеген белми иде әле. 5-10 минут үтте микән, һава кинәт караңгылана башлады. Самолет чайкалырга тотынды. Тик Эльмира гына һаман тыныч утыра бирде. Мансур да аңа карап тыныч булырга тырышты. Самолет әле ачы улап түбән төшә, әле яңадан өскә ыргыла. Шунда Мансур Эльмираның үзенә карап торуын сизеп алып, башын аңа таба борды. Кыз үчекли төшеп елмайган. Шүрлисең икән, егет, дип әйтә иде кебек аның бушаян күз карашы. Шуннан соң ни булганын күз алдына китерүе дә кыен. Самолет нәрсәгәдер бәрелде, сикерде, тагын бәрелде. Шул секундта дөм караңгы булып китте. Мотор тавышы тынды һәм ыңгырашу ишетелде. Мансур тиз генә кесә фонарен кабызды. Ут яктысы иң элек Эльмираның агарынган йөзенә төште. Син имгәнмәдеңме? Ә син? Мансур фонарен очучы кабинасына юнәлтте. Ыңгырашу аннан ишетелә иде. Пилотның куллары штурвалда, ә башы бер якка салынып төшкән. Мансур тиз генә аның янына узды. Без якын. Әнә анда ракетница. Мин радио. Очучының ярасын бәйләп самолеттан төшергәндә, ул хушын югалткан иде инде. Аны Волокушага салдылар. Мансур күккә төбәп берничә ракета җибәрде. Ләкин котырынган буран эчендә ракеталар бер генә секундка күренәләр дә гөлт итеп сүнәләр иде. Волокушаны сөйрәүе бик авыр. Алар бик тиз хәлдән тайдылар. Эльмира бигрәк тә тиз биреште, артка кала башлады. Мансур актыккы ракетасын һавага чөйде. Ә җил шәбәягенә бара иде. Пилот якын дигән иде дә, бер генә утта күренми. Бөтенләй кире якка китеп бармыйлармы? Мансур яңарак килгән көннәрендә төньяк бураны белән көч сынашырга теләвен, шул чакта күңелендә ачулы тантана тууын, әмма болдырдан чыгып 2 адым киткәч адашуын, өйгә койма буйлап кармаланып кайтып керүен исенә төшерде. Монда бит ишек төбе түгел, монда кармаланып барыр өчен койма юк. Эльмира 2-3 адым сайын туктый башлады. Туктарга ярамый, дип бөтен көченә кычкырды Мансур. Чүгеп утырган Эльмираны 2 беләгеннән тотып күтәреп аякка бастырды да бик каты селекте. Эльмира, ишетәсеңме? Туктарга ярамый. Көчеңне җый. Урталай бөгелеп Волокушаны сөйри-сөйри һәм туктап ял итә-итә, тагын бер 10 минутлар чамасы бардылар. Эльмира бөтенләй хәлдән тая башлагач, Мансур аның лямкасын салдырып үзенә киде һәм бер кулы белән кызны култыклады. Әйдә, Эльмира, әйдә. Кинәт буран эчендә нәрсәдер җемелдәгәндәй булды. Эльмира, утлар! Дип шатланып кычкырды Мансур. Тәмам хәлдән тайган кыз күзләрен ачты һәм егылып китмәс өчен бөтен көче белән Мансурның беләгенә ябышты.
Медпунктта Мансур иң элек пилотка ярдәм күрсәтте. Аннары мондагы авыруны карады. Бу йөзен сакал-мыек баскан урта яшьләрдәге бер эшче иде. Ничектер абайламастан трактор астында калып аягын сындырган, гангрена башланган. Мансур аны хәзер үк операциягә әзерләргә кушты. Үзе бер стакан кайнар чәй сорады. Урындыкка утырып, стенага сөялгән Илмира янына килде. Ул күзләрен йомган, йөзе аппак. Мансурның күңелендә аны кызгану хисе туды. «Чәй ич», диде Мансур аңа. «Хәл керер». «Ярамны кара», диде Илмира әкрен генә. «Аягым». Сырган чалбар тездән югарырак яулык белән кысып бәйләнгән иде. Яулыкка кан саркып чыккан. «Ник башта ук әйтмәдең?» дип кычкырды Мансур. «Ничек син яраң бәйләнмәгән килеш?» Мансур аның ярасын чистарткан чакта, бәхеткә каршы, сөяк зарарланмаган иде. Илмираның йөзенә салкын тир бәреп чыкты. Ләкин ул бер генә тапкыр да кычкырмады, ыңгырашмады. Трактор астында калган авыруның аягын бөтенләй кисеп ташларга туры килде. Ихтимал, Мансурга соңыннан бик зур һәм җитди операциялар ясарга туры килер. Зур галим булыр. Ләкин бу көнне ул һич онытмас. Дөрес, хәзер ул үз эшенә бәя бирә алмый иде әле. Аның эшендә белем белән осталык өстенлек иттеме, әллә тәвәккәллек белән зарурилык аркасында гына башкарып чыктымы, анысын да хәзергә әйтә алмый иде ул. Гаҗәпләнү, канәгатьләнү һәм борчылу аңа соңыннан киләчәк әле. Хәзер ул арыган, ләкин тыныч күңел белән Илмираның баш очында утыра һәм кызның маңгаена чуалып төшкән чәчен артка сыпыра иде. Илмира күзен ачты. «Хәлең ничек?» дип сорады Мансур. Җавап урынына Илмира аның кулын тотты да яңагына кысты. Авыруларны алып үз поселокларына кайткач, яңадан иске тормыш башланды. Хәер, бу инде тыштан гына элеккечә иде. Алар хәзер үзләре дә сизмәстән бер-берсенә омтылалар һәм кичләрен озак-озак сөйләшеп утыралар иде. Бергәләп яңа китаплар, журналлар укыйлар. Казанны тота алган көннәрдә татар музыкасын, татар җырларын тыңлыйлар. Мансур рус мәктәбендә укыган, рус әдәбияты белән рус сәнгатендә тәрбияләнгән кеше иде. Татарча ул сөйләшә генә белә иде. Татар театрына, татар концертларына ул әллә нидә бер генә йөрде. Мәдинә апаның үтенүе буенча ул вакытында татарча китапларны да кулына алгалады. Дәвәнисе татар китаплары укырга яратканга, өйдә ана телендәге китаплар шактый иде. Ләкин аларның күбесе иске гарәп хәрефендә иде. Мансур ул хәрефләрне бер өйрәнә дә башлады. Аннары үзеннән үзе ташлады. Ләкин Мәдинә апа аркылы бәләкәй чакта Мансурга ул китаплар укый торган иде. Тукай Мансурның күңеленә бик нык кереп калган иде. Өйдә шагыйрьнең рәсеме дә бар иде. Дәвәтисе Тукайны ничек даваларга барганнарын, аның күзләрендәге кара ялкын турында сөйләргә ярата торган иде. Шулай булса да, Мансур бу татар китапларыннан тәм тапмый. Бер-ике битен укыгач, аларны яңадан кулына алмас өчен кире куя иде. Күп сүзләрне төшенмәү, нечкәлекләрен тоймау, йотылып укый алмау яки русчага тартым итеп уку да аны биздерә иде булса кирәк. Чөнки ул татарча укый башласа, Фатихәттәй булып, Фатихәттәй дә шаркылдап көлә торган иде. Ә менә биредә, ерак төньякта, Илмираның китаплары арасында Тукай томын күргәч, Мансурның күңелләре әллә нишләп китте. Бала чагы, дәвәнисенең иңенә җылы шәл салып, Тукай шигырьләрен, Шүрәлене, Мияубикәне, Су анасын, эш беткәч уйнарга ярыйны, тазны, мәдрәсә шәкертләрен, кисек башны укулары, дәвәтисе, Фатихәттәй исенә төште. Һәм бала чакның гомергә онытылмый торган җанга газиз башка бик күп истәлекләре кузгалды. Бер генә мизгелгә Мансур яңадан Казанга, үз өйләренә кайткандай булды. Кич саен аның сагынулары яңара һәм кулына Тукай томын алырга мәҗбүр итә иде. Ул татар сүзләренең басымнарын дөрес әйтергә теләп, кычкырып укый иде. Эльмира кайчак ике кулы белән иягенә таянып, уйчанланып тыңлап утыра. Кайчак эче катып көлә, чуваш кебек укыма әле дип үзе китапны алып укый башлый. Татар урта мәктәбен тәмамлаган Эльмира
саф татарча укый һәм әзрәк артистлыгы да булганга, аны тыңлавы Мансурга чын рәхәт һәм ләззәт бирә иде. Мансурның бала чактан ук бер эшкә тотынса, бик нык бирелә торган яхшы гадәте бар иде. Бер мавыкса, ул инде ярты юлда ташлап калдырмый. Тукай белән дә шулай булды. Ул Тукайны чынлап торып укырга, өйрәнергә кереште һәм ниһаять, аның асылына төшенеп, шагыйрьнең биниһая таланты алдында таң калды. Иң мөһиме, ул үз халкының нинди зур рухи байлыгыннан мәхрүм булып торганлыгын, надан һәм культурасыз булганлыгын аңлады. Тукай таланты аңа ничәмә километрларга җәелеп киткән төньяк кар даласы кебек кылач җитмәс зур, көчле һәм дәртле булып тоелды. Күңеле Тукай моңы белән нурланды, сагышлары ничектер яктырды, җиңеләйде, сафланды кебек. Ул тагын шунысына гаҗәпләнде. Тукайга гашыйк булганга карап, аның рус теленә, рус әдәбиятына, рус музыкасына мәхәббәте аз гына да сүрелмәде. Киресенчә, күңеле генә киңәеп, анда матурлыкка урын арткандай булды. Рухи байыды. Илмираның аяк ярасы тиз төзәлде. Ләкин ул яра тора бара 2 яшьнең йөрәгенә күчте. 1 елдан соң алар өйләнештеләр. Кыз балалары туды. Аңа Мансур тәкъдиме буенча Гөлчәчәк дип исем бирделәр. Бер көнне Илмира чираттагы авыру янына очып китте. Аны озатканнан соң больницага барырга дип өйдән чыкканда, Мансурның күзе офыкка төште. Анда тар гына сызык булып яктылык калган. Өстә бөтен күкне каплаган авыр кара болыт. Шушы калын кара болыт үзенең биниһая авырлыгы белән офык буендагы тар яктылыкка баса, аны сыта, изә кебек иде. Якты тасма Мансур күз алдында тарайганнан тарая барды һәм ахырда тәмам бетте. Күктә калын кара болыт кына торып калды. Ак чәчәкләр. Дүртенче бүлек. Бик озак дөбердәткәннән соң гына Фатихәттәй ишекне ачты. Йөзе йокыдан таушалган, күзләре рәтләп ачылып та җитмәгән, башындагы яулыгын да тискәре ягы белән япкан. Төнендә тынычлык юк, иртәндә, дип гадәтенчә сукранып каршы алды. Ширем генә әйтә башлаган идем, тагын зәңгәрле яшелле. Профессор артында уңайсызланып басып торган Гөлшәһидәне күргәч, аптырап, әллә кунакны да инде, диде һәм гафу үтенгәндәй, ярар, йокыдан исергән мин тиленең такылдавына исегез китмәсен. Әйдүк, Гөлшәһидә кызым, әйдүк. Я инде, кирегез, өйгә суык тутырып ишекне ачык тотмагыз, дип сөйләнде. Тегеләр өйгә кергәч, уклавын ишеккә кыстырды да Әбүзәр абзыйның пальтосын кулыннан алып кисәтеп куйды. Зинһар, әкренрәк кылан, Мәдинәне уята күрмә. Әбүзәр абзый белән Гөлшәһидә ишекнең озак ачылмый торуыннан ук Мансурның өйгә кермичә каядыр китеп баруын сизенсәләр дә, әле һаман нидер көтәләр иде. Фатихәттәй аларның сәер карашларын күреп, «Бу ниткән эшегез тагын?» дип сорады. Профессорга турырак карады. Аның иң башлары салынган, йөзе кайгылы. Гөлшәһидәсе тагы, иреннәре калтырарга тора, пальтосының төймәләрен бер ычкындыра, бер төймәли, башлыгы иңенә үк шуып төшкән. Берәрсе үлгән икән, дип уйлады Фатихәттәй. Һәм авыз эченнән генә мыгырданып, 2 кулы белән ияк өчен сыпырып алды. Кайда ул? Керми киттемени? Дип сорады Әбүзәр абзый, калтыранган тавыш белән. Кем кайда, кем керми киткән? Дип аптырады Фатихәттәй. Шакучы булса да төн уртасында ишек ачмас идем әле. Жуликлар күбәйгән дип кичә генә базарда сөйләделәр. Мансур кайда дип сорыйм, диде Әбүзәр абзый Фатихәттәйне бүлдереп. Фатихәттәй 2 кулын селкә-селкә.
«Миңгерәүләнеп кайттыңмы әллә, Әбүзәр?» диде. «Тундрадағы Мансур нишләп монда булсын ди? Телеграммасы да, хаты да юк кешенең!» Әбүзәр абзый Гөлшәһидәгә карап алды. Әллә чыннан да аягүрә төш күрәләрме алар? Ләкин шунда ук ишеккә тыккан уклауны суырып алып, ашыгып баскычка чыкты, өскә менде, аска төште. Мансур бер җирдә дә күренмәде. Тын баскычта профессорның үз аяк тавышы гына ишетелде. Һәм фәрештәләр генә аңа буш шәмдәлләрен суздылар. Гөлшәһидә дә баскычка чыкты. Аның янына тәмам аптыраган Фатихәттәй килеп басты. «Бу ни бу, Гөлшәһидә кызым? Теге ни әйтмешли, кемне эзлисез булай?» «Мансур кайткан. Без бая чыгып барганда, әнә анда батарея янында утыра иде». Дип сузды гаҗәпләнүнең соң чигенә җиткән Фатихәттәй. «Ник соң өйгә кермәгән? Кая киткән?» «Белмим, Фатихәттәй җаным». Һәм кинәт Гөлшәһидәнең миен яңа бер уй көйдереп алды. Мөгаен ул мин монда булганга, мине күрмәс өчен өенә керми китеп баргандыр. Бөтен тәне калтыранып китте. Нәрсә бу? Ул бит Мансурны күрергә теләп килгән иде. Ә күрергә мөмкинлек булгач, качып китәсе килә. Ләкин үзеңнән кая качарга мөмкин? «Эй, бала, бала!» диде Фатихәттәй ике кулын чабып. «Туган өй бусагасына килеп тә кермичә!» Ул тиз генә өйгә кереп, өстенә киеп чыкты да, йөгерә атлый аска төшеп китте. Профессор йөрәген тотып, авыр сулый-сулый югары менеп килә иде. Фатихәттәй аны тиз генә култыклап алды. Аңа ярдәмгә Гөлшәһидә төште. Алгы бүлмәдә Әбүзәр абзый урындыкка утырып терсәгенә таянды. Гөлшәһидә тиз генә аптечка янына барып волокордин алды. Фатихәттәй стакан белән су алып чыкты. «Эчегез, Әбүзәр Гиреевич», диде Гөлшәһидә, даруны сузып. «Рәхмәт, борчылмагыз». Ул даруны эчеп җибәрде. Залдагы сәгать моңлы итеп 7-не сукты. Гөлшәһидә шишенмичә басып тора иде. Ләкин профессорны мондый хәлдә калдырып китәргә вөҗданы кушмады. Ул киемен салды һәм профессорга: «Әбүзәр Гиреевич, әйдәгез, ятыгыз», дип боерык бирде. Профессор карышмады. Әкрен генә урыныннан торды һәм алар залга керделәр. Караңгы иде. Гөлшәһидә ут кабызды. «Мин монда, диванга гына», диде Әбүзәр абзый йөрәген тоткан килеш. «Өстемә әнә шушы җылы шәлне ябыгыз». Гөлшәһидә Әбүзәр абзый өстенә җылы шәл япты да Фатихәттәй янына кухняга чыкты. «Үзе генәме, әллә нәмәстәкәе беләнме?» дип сорады Фатихәттәй шунда ук. Гөлшәһидә сискәнеп китте. Менә нәрсәдән курка иде ул. «Без үзен генә күрдек», диде ул тәрәзәгә таба борылып. Тышта әле һаман караңгы, һаман җепшек кар ява, җил йылый. Өй эче дә салкын. Гөлшәһидә тәмам күшеккән кулларын газ плитәсе өстендә җылыта башлады. «Хәзер син безгә бик кирәк». Ни өчен бу сүзләрне әйтте икән Әбүзәр абзый Гөлшәһидәгә? «Аерылышканнардыр әле, күңелем шулай сизә», диде Фатихәттәй чәй кайнаткан җирдән. Гөлшәһидәнең күзенә яшь тыгылды. Ул кемнедер бик тә кызгана иде кебек. Тик кемне? Үзенме? Әбүзәр абзый белән Мәдинә апанымы? Мансурнымы? Яки тагын берәрсенме? Аерылышканнардыр әле. Эй, бу Фатихәттәйнең теле! Ни дип әйтә инде ул бу сүзләрне? Гөлшәһидәне юатыр, өметләндерер өченме? Юк инде, Фатихәттәй ана андый вөҗдансыз кеше дип уйламасын. Тәрәзә төбенә күк күгәрчен килеп кунды да почмакка сыенды. Нишләп ул мескен мондый җил буранда оясыннан чыккан? Күгәрченнәр караңгыда очмый бит. Әллә ояларын җил туздырып ташлаганмы, яки явыз песи куркытканмы? Һәм кинәт Фатихәттәйнең сүзләре тәэсирендә булса кирәк, Гөлшәһидәнең күз алдына кайдадыр еракта, төньякта Мансур ташлап киткән мескен хатын килеп басты. Күргәне белгәне булмаганга, Гөлшәһидә аны буе-сыны, төсе башы белән түгел, бәлки бөкрәйгән бер хатын кыяфәтендә генә күз алдына китереп, шушы карлы-бозлы иртәдә тәрәзә почмагына сыенган мескен күгәрченгә охшатты. Фатихәттәй тора-тора да тагын бер гаҗәпләнеп куя.
Ул булдымы соң? Яхшы күрдегезме, Гөлшәһидәкәем? Нишләп туган йорт бусагасыннан борылып китте соң ул? Залда урындык ауды. Күрәсең, Мәдинә ханым торган да кухняга чыга. Менә ишек ачылды һәм кулын алга сузган Мәдинә апа күренде. Чынны сөйлиме бу, туганый? Син дә күрдеңме, Гөлшәһидә, Әл-Мансурымны? Дип сорады ул. Аның тирән борчылуы йөзенә чыккан иде. Батарея янында утырып тора иде, ди. Соң ул 7 төн уртасында кайтып төшсә дә, безнең ишек ачык ич аңа. Әйдәгез, чәй эчерим үзегезгә, диде Фатихәттәй, беркемгә дә карамыйча. Чәем кайнап чыкты. Алар өчәүләшеп залга кергәндә, Әбүзәр абзый башын салындырып, иңенә шакмаклы җылы шәл салып, диванда утыра иде. Туганый, син борчылма ул кадәр, диде Мәдинә апа. Бик кызганыч бит. Балалары калды. Хатыны. Гөлшәһидә күзләрен зур итеп ачып профессорга карады. Әбүзәр абзасын Мансур хәсрәтеннән башын салындырып утыра дип торса, ул Исмәгыйльне уйлый икән. Без менә Гөлшәһидә белән аның үлесе өстенә генә барып җитә алдык, диде профессор. Юл бик начар булды. Инде Исмәгыйльнең хатынына ни генә әйтермен икән? Мәдинә ханым да чынаягына карап уйга чумды. Әмма аның үз хәсрәте дә җиткән иде. Ана күңеленә баладан да якын нәрсә бармы соң? Моннан 4 ел элек Мансур өйдән чыгып киткән чакта аңа иң каты ачуланган, иң каты рәнҗегән һәм аны иң кызганган кеше дә Мәдинә апа булды. Мансур 5 яшеннән аның кулында үсте. Тәүфыйклы, итәгатьле итеп, ата-ана хакын санлый торган итеп тәрбияләргә тырышты Мәдинә ханым аны. Баксаң, бер дә алай булып чыкмады. Мәдинә ханымны иң пошындырганы да асылда шул иде. Мондый чакта хатын-кыз минлеге кайчак бик яман котыручан була. Әмма табигать хатын-кызга кызгану хиссен башка барлык хисләрдән дә арттырыбрак биргәнгә, күңеленә шәфкать, мехрибанлык, гафу итү, ярату кебек нәрсәләрне дә мул салганга, аның ачуы озакка бармый. Яхшылыгыма каршы нинди игелеге тиде, 4 елга юньле бер хаты да булмады. Үзем исән чакта шул пумала башны бусагама да бастырмам дип мең әйткән Мәдинә ханым да үпкәсен бик тиз онытты. Әле чәй яныннан да тормаганнар иде. Ишек кактылар. Бу кагуны баядан бирле көтсәләр дә, 4-се дә сискәнеп китте. Һәм 4-се дә бер юлы аякка басты. Фатихәттә йөгерә атлый ишек ачарга чыкты. Профессор да Гөлшәһидәгә Мәдинә ханым янында калырга кагып, алгы бүлмәгә атлады. Аннан инде Фатихәттәйнең шат тавышы ишетелә иде. Эй, Мансур, сагындырдың. Исәнме, сау кайттыңмы, улым? Кызым, син дә? Кызым сүзен ишеткәч, Гөлшәһидә үз-үзенә исәп бирмичә тиз генә кабинетка керде. Стенадагы үз рәсемен рамнан алып кесәсенә тыкты. Көчле дулкынланудан Мәдинә ханымның күзләре бөтенләй күрмәс булды. Ул бер кулын алга сузып, Гөлшәһидә кызым, син кайда? Диде. Биредә, Мәдинә апа, диде Гөлшәһидә, кабинеттан сынын гайре табигый туры тотып чыгып. Әйдә күрешик, кызым. Гөлшәһидә Мәдинә ханымны култыклап алгы бүлмәгә алып чыкты. Ишек төбендә кулына 2 яшьләр чамасындагы бала күтәргән, бүреген салган Мансур басып тора иде. Ул гүя хәзер чыгып китергә генә кергән, йөзе, күз карашы киеренке, үзе чын ир булган. Буйга тартылган, иңнәре киңәйгән, йөзе җилдән каралган, киселгән, эчкә баткан күзләре кырыс карый. Мехтун, мех бүрек кигән һәм кечкенә җәнлеккә охшаган баласы кечкенә куллары белән әтисенең муеныннан каты итеп кочып, ятсынып карый. Күзләре зәңгәр, ләкин вакыт-вакыт карасуланып китәләр. Ике якта да аптыраш, тартыну, уңайсызлану тудырган беренче киеренке минутлар үткәч, Мансур баласын идәнгә бастырып, Мәдинә ханым алдына килеп хөрмәт белән 2 кулын сузып күреште. Мәдинә ханым калтыранган бармаклары белән аның башын,
йөзен капшап маңгаеннан үпте. «Менә бит, Мансур балам, рәтләп күрмим дә үзеңне», диде ул, гаебе бар кеше сыман. Мансур аны кочып, күзләреннән үпте. Аннары хәлсезләнеп китүен күреп урындыкка утыртты. Ул дәват исе һәм Гөлшәһидә белән кабат күреште. Ул арада Фатихәттәй баланың бүреген, пальтосын салдырды. Җәнлеккә охшаган бала кинәт курчакка әверелде. Кыңгырт бөдрә чәче иңнәренә үк салынып төшкән, йөзе алсу ак. «Менә бу дәвәти була, менә бу дәвәни, менә бу Гөл апа, мин бабушка булам», диде Фатихәттәй, баланы өй кешеләре белән таныштыра. «Ә синең исемең ничек, былбылым?» «Гөлчәчәк». Бу исемгә сискәнеп киткән бердән-бер кеше Гөлшәһидә булды. Ул ихтыярсыздан Мансурга шелтәле караш ташлады. Барысы да Мансурның хатыны турында уйладылар. Кайтып та кермәгәнме, әллә бөтенләй кайтмаганмы? Әбүзәр абзый Илмира турында һаман миңа рәнҗүен оныта алмый ахрысы дип, Гөлшәһидә исә мин биредә булганга килмәгән горур хатын дип уйлады. Ләкин турыдан-туры сорарга берсе дә батырчылык итмәде. Мансур үзе ул турыда сүз ачмады. Ниһаять, Мансур өс киемен салды, олылар бар да залга кереп киттеләр. Бала Фатихәттәй белән калды. «Әниең кайда?» дип сорады Фатихәттәй шунда ук. «Әни еракка очып китте». Ишекләр ачык калганга, Фатихәттәйнең юри кычкыра төшеп биргән соравы да, баланың җавабы да залдагыларга ап-ачык ишетелде. Әмма моны әллә ничә мәгънәдә аңларга мөмкин иде. Фатихәттәй кереп, өстәлдәге самавырны яңартырга алып чыкты. Гөлшәһидә дә чыгып китәргә бер сәбәп булды дип, өстәлдәге чынаякларны җыя башлады. «Ник Илмира кайтмады?» дип сорады шул чакта Әбүзәр абзый Мансурдан. Хәзер Мансурны уңайсыз хәлгә куймас өчен Гөлшәһидәгә тизрәк чыгып китәргә кирәк иде. Ләкин хатын-кыз кызыксынуы иң гади әдәпне дә оныттыра икән кайчакта. Мансур башын иде. Бары тик озак эндәшми торганнан соң гына ул юк инде, хәлак булды, диде. Бу сүзләрне Мансур бик тирән хәсрәтле тавыш белән әйтте. Өй эче тып-тын булып калды. Шушы тирән тынлык эчендә идәнгә тама башлаган тамчы тавышы ишетелде. Күрәсең, Мәдинә ханым ялгыш чынаякны түккән иде. «Күптәнме?» дип сорады Әбүзәр абзый бераздан. «1 ел була инде». Гөлшәһидә кулындагы чынаякларын төшерә язды. Ул кухня тәрәзәсе төбенә килеп кунган күк күгәрченне хәтерләде. «Мине үземнең үтенүем буенча Казанга кайтардылар», диде Мансур. «Гөлчәчәкне әбисе үзебезгә китер дип язды. Авылда торалар алар». «Җибәрдем ди кулымнан, бала», диде өстәлгә самавыр китереп утырткан Фатихәттәй. «Үз янымда күгәрчен кебек гөрләп торыр әле. Миңа да юаныч булыр, югыйсә тып-тын бүлмәләрдә йөри-йөри чукракланып беттем инде». Мәдинә ханым елый башлады. Илмираны кызгана идеме, яки аңа карата әйткән авыр сүзләре өчен үкенә идеме, ул әйтүе кыен. Ә кухня ягыннан йөгереп йөргән баланың чәчрәп көлгән тавышы ишетелде. Аннары ул алгы бүлмәгә үк чабып чыкты һәм әтисеннән: «Әтием, Ирочка бүген безгә килерме?» дип сорады. Ирочка алар белән бергә поездда кайткан хатынның нәни баласы иде. Төндә йоклаган баланы күтәреп йөрмәс өчен Мансур Гөлчәчәкне дә шул хатын белән бергә вокзалда ял бүлмәсендә калдырган иде. Гөлшәһидә кухняга чыгып, тәрәзә кыегына карады. Күгәрчен анда юк иде инде. Ак чәчәкләр. Бишенче бүлек. Урам тулы халык. Барысы да ашыгалар, чабалар. Һәрберсенең үз эше, үз мәшәкате, үз сөенече, көенече бар дигәндәй. Әмма
Гөлшәһидәнеке кебек үзәкләре өзелгәне бармы соң бу меңләгән халык арасында? Бардыр. Әнисе Чибәркәеваны бүген җирлиләр. Исмәгыйльнең хатыны бүген үзенең беренче тол иртәсен каршы ала. Тол хатынның көне, таң атмаган төне дигәннәр картлар. Тыштан караганда яшь, матур, модный киенгән Гөлшәһидә дә тормышыннан бик канәгать күренә торгандыр. Дөрес, йөзе бераз агарынган, күзләре кызара төшкән, әмма монысы инде төнге сменадан кайтучылар өчен табигый. Ял итеп алгач, яңадан роза чәчәге кебек балкый башлар. Көн һаман соры, җепшек, аяк асты пычрак. Тротуарлардагы, урамнардагы кар эреп, кара буламык булган. Тик койма башларында, түбә кыекларында гына ак каймалар шикелле ак кар күренә әле. Түбәләрдән шыбырдап тамчылар тама. Юеш салкын үзәккә үтә. Гөлшәһидә юеш урамнар буйлап китте. Аның күз алдына әле Мансур, әле Гөлчәчәк, әле төнлә уясыннан купкан күк күгәрчен килеп баса. Баярак ул бичара Эльмираны шул адашкан күк күгәрченгә охшаткан иде. Баксаң, ул үзе дә шул канаты кайрылган коштан артык түгел бит. Бу көтелмәгән ачыш аңа шул кадәр каты тәэсир итте. Ул аңына килгәндәй туктады һәм тирә-ягына карап алды. Эшкә, больницага барырга тиеш Гөлшәһидәбез кая килеп чыккан? Кремль яны ич бу. Шулай ук Федосеев дамбасына юл тута иде микәнни? Спас башнясының сәгате 9 тулырга нибары 20 минут калып барганлыгын күрсәтә. Аңга килеп, Гөлшәһидә тиз генә юлга чыкты. Берәр машинаны туктатып утырмаса, эшкә вакытында барып җитә алмаячак. Әмма машиналар аның күтәргән кулына карамыйлар. Пычрак чәчрәтеп, выж итеп үтәләр дә үтәләр. Ниһаять, бер җиңел машина аның турысында туктады. Гөлшәһидә шофер белән янәшә утыручы кешедән зинахарлап үтенергә дип килсә, Датсент яңгураны танып, ни әйтергә белмичә аптырап калды. Гафу итегез, мин такси дип торам. Бу вакытта такси тотуы кыен, Гөлшәһидә ханым, диде яңгура һәм машинадан чыкты да, эшләпәсен салып, Гөлшәһидә белән ихтирам күрсәтеп күреште. Аннары ишекне ачты. Рәхим итегез. Эшкә кичегә язганмын, диде Гөлшәһидә, борчуы өчен янә бер тапкыр гафу үтенеп. Доцент яңгура врачлар дөньясында билгеле кеше. Гөлшәһидәнең дә аны күргәне бар иде. Ләкин алар таныш түгел иде. Шуңа күрә яңгура аңа исеме белән дәшкәч, Гөлшәһидә шактый гаҗәпләнде. Яңгура үзе дә Гөлшәһидә янына күчеп утырды һәм шоферга русчалап больница номерын әйтте дә, яңадан татарчага күчеп, чак кына елмаеп, «Шәһәр тормышының шундый күңелсез яклары бар шул», диде. Бер баштан икенче башка чабарга туры килә. Авылда озаграк йоклап калсаң да куркыныч юк. Минем авылда торуымны да белә икән бу. Гаҗәп, дип уйлады Гөлшәһидә. Бүген минем әле рәтләп йоклаганым да юк, диде ул һәм төнге хәлләрне сөйләп бирде. Мансурның кайтканлыгын да әйтте. О, алайса коллеганың шатлыгы зур икән, диде яңгура, кемнеңдер үлүенә бер дә исе китмичә. Между прочим, Мансурның кайтасын мин күптән белә идем. Министрда хатын күргәч, министрны күндерергә дә булыштым. Эшкә үз яныма алам, дидем. Бер-береңә ярдәм итешмәсәң булмый ул? Үзебезнең милли кадр. Төн якка теләсә кемне җибәреп була. Анда тел белүнең хаҗәте юк. Яңгура бераз эндәшмичә тәрәзәгә күз салып барды да, «Ничек, үзе генә кайтканмы? Хатыны беләнме?» дип сорады. «Баласы белән», диде Гөлшәһидә. Хатыны авиакатастрофа вакытында һәлак булган. Яңгура бик күңелсез хәл икән, кайгыларын кереп уртаклашырга кирәк дип, сүзне икенчегә күчерергә ашыкты. Авыл турында сораштыра башлады, җиңелчә шаяртып, сүз арасына гына кыстырып, «Бик яман сулыйсыз, әллә карт сагындырамы?» дип тә сорап куйды. Моны ул шундый оста, шундый мөлаем итеп сорады. Гөлшәһидә үзе дә сизмәстән, «Бик сагыныр кешем юк әле анда», дип ышкындырды. «Ә ул?» дип елмайды яңгура мәгънәле генә. Шунда гына Гөлшәһидә үзенең хатасын аңлады. Кызарып, артка кабина почмагына сыенды. Яңгура аның уңайсызлануын сизде. Янә бик җайлы гына итеп сүзне башкага күчерде. Гөлшәһидә аның турында игътибарлы икән дип уйлап алды.
Әбүзәр Гиреевичне күрсәгез, әйтегез, диде Яңгура. Мансур өчен аз гына да борчылмасын. Гомумән, мин ул егетнең язмышын үз кулыма алырга уйлыйм. Сез моңа ничек карыйсыз? Кеше өчен әйтүе кыен, Фазылҗан Җангирович. Минемчә, сез бик зур яхшылык эшлисез. Сулда Тукай һәйкәле, аннары соры кабан күренеп калды. Тагын кар сибәли башлады. Сез шәһәргә күчәргә уйламыйсызмы? Дип кинәт сорады Яңгура. Гөлшәһидә чак кына башын чайкады. Бөтен кеше дә шәһәргә күчсә, урын җитмәс бит. Теге вакытта профессорларда Гөлшәһидәнең рәсемен күргәч, Яңгура эшеннән бу фотограф мөгъҗизасы гынадыр дип уйлаган иде. Әмма хәзер Гөлшәһидә белән янәшә утырганда, бу хатынның матурлыгы чын икәненә үзе дә ышанды. Көннең сыры, яктылыкның үтә саран булуына да карамастан, аның матурлыгы машина эчен балкытып, Яңгураның күзләрен чагылдыра иде. Сезгә генә урын табылыр әле, диде ул, ышанычлы итеп. Әбүзәр Гиреевич сезнең турыда бик югары фикердә. Аның сүзен Казанда аяк астына салмыйлар. Кирәк икән, бүтәннәр дә сезне яклап, тиешле урында сүз әйтерләр. Сезгә шәһәргә күчәргә, белемегезне арттырырга кирәк. Мине Әбүзәр абзыйдан ишетеп белә икән, дип уйлап алды Гөлшәһидә. Әбүзәр абзый да шулай диюендә, үземнең зиһенем таралыбрак тора әле. Яңгура моңа артык игътибар бирмәде. Зарар юк, бу авыл тәэсире генә, диде. Авыл йоклата бит ул. Борын-борыннан шулай килгән. Сез Әбүзәр Гиреевичның сүзенә колак салыгыз, Гөлшәһидә ханым. Ялгышмассыз. Татарлар скромный халык. Шуңа күрә теге бу галимебез турында шауламыйбыз. Әмма профессор Таһиров мировой величина. Аның кул астында эшләү сезгә бик күп нәрсә бирәчәк. Мондый форсатны кулдан ычкындыру акылсызлык булыр иде. Аннары, әгәр мин дөрес аңлаган булсам, сезне авылга бәйләп тота торган нәрсә дә юк шикелле. Тәгәрмәчләр чыкырга туры килде ахрысы. Машина бик яман сикереп куйды. Яңгураның эшләпәсе башыннан оча язды. Карабрак барыгыз әле, диде ул шоферга русча. Булай муенны сындырырга мөмкин бит. Һәм яңадан татарчага күчеп, минем балдызны да авылга җибәрмәкчеләр. Ләкин теше тырнагы белән каршы тора. Хәзерге яшьләрдә патриотизм чамалырак шул. Һәркем иң элек үз җаен карый, диде. Машина тимер капка янына туктагач, Яңгура башта үзе төште, аннары Гөлшәһидәгә чыгарга булышты. Бик җылы итеп, эшләпәсен салып саубуллашты. Гөлшәһидәгә калса, булар аңа аз гына да тәэсир итмәде кебек. Әмма ак халат киеп баскычтан менгәндә, нигәдер сулышы капты. Саубуллашканда Яңгура аның кулын озаграк тотып, күзләренә озаграк карарга тырышты бит. Ә ирләрнең хатын-кыз күзенә булай туры карарга тырышулары ни өчен икәне билгеле инде. Элек ул мондый нәрсәгә бик каты нәфрәтләнә, хурлана, чиркана һәм кулларын кайнар су белән юа торган иде. Бу юлы хурланырга да онытты, күңелендә чиркану туйгысы да сизмәде. Кызаруы, сулыш кысылулары да әллә ни озакка бармады. Коридорда Гөлшәһидәгә беренче очраган кеше Саматов булды. Гөлшәһидә Сәләхне беренче күргән көннән үк яратмады. Ул тышкы кыяфәтендә булсын, сөйләшүендә, уй-фикер йөртүендә һәм үз-үзен тотышында булсын, үз сыйфатлары булган кешеләрне генә хөрмәт итә иде. Үзенеке дип әйтерлек бер нәрсәсе дә булмаган кырама кешеләргә ул бер вакытта да игътибар бирмәде. Саматов исә ниндидер жумба балыгы төсле шуып кына китергә тора. Сөйләшүе дә көн саен үзгәрә, я чәнечкеле, я төче, я тупас. Шуның өстенә Әбүзәр абзыйның сүзләре дә онытылмаган иде әле. Ак халат астында таш бәгыр. Гөлшәһидә беренче тапкыр больницада күренгән көнне үк Саматов аның артыннан ухаживать итә башлады. Башта Гөлшәһидә уңайсызланып кына, аннары ачыктан-ачык мәшәкатьләнмәгез диде. Әлбәттә, хатын-кыз дөньясында шактый тәҗрибәле һәм ярыйсы әрсез Саматов мондый сүзләрдән соң гына чигенмәс иде. Ул Гөлшәһидәнең күз карашында үзен үтерә торган бер нәрсә күрде ахрысы. Мөлаемлылыгын, төчелеген бик тиз астыртын усаллыкка алмаштырды. Аннары табигате шундый булгангамы, кимсетелгән ирлек мин-минлеге тынычлык бирмәгәнгәме,
күргән сайын Гөлшәһидәгә берәр зәһәр сүз әйтмичә узалмый башлады. Бүген дә шул хәл кабатланды. Сафина, диде ул Гөлшәһидәгә мыскыллы тавыш белән. Тәбрик итәм. Между прочим, Жан минем җан дус. Һәм ул сул күзен кысып, уң кашын сикертеп куйды. Фазылҗан Җангирович Яңгураны иң якын дуслары үзара Жан дип йөртүен Гөлшәһидә белми иде. Ләкин ул Саматовның ниндидер ямьсез бер нәрсәгә ымлавын сизенде. Сезнең дусларыгыз мине кызыксындырмый, Сәләх иптәш, диде Гөлшәһидә эрегенә һәм кырт борылып китеп барды. Болай да күңелсез башланган иртә Саматов белән очрашудан соң Гөлшәһидәгә тагын да күңелсезрәк булып тоелды. Ул беркемгә дә карамыйча врачлар кабинетына керде һәм Вера Павловнаны көтә башлады. Аның бер нәрсә турында да уйлыйсы килми иде. Эшкә дә күңеле ашкынмый иде. Йөрәкне чиметтереп, акъяры исенә төште. Бер минут тормыйча кайтасы килеп китте. Бөтен кешегә дә галим булырга димәгән, кемнәрдер авыл врачы булып ташларга тиеш лабаса. Гөлшәһидә апа, сезне Алексей Лукич чакыра, диде Диләфрүз кабинетка кереп. Гөлшәһидә гаҗәпкә калды. Баш врач курска килгән врачларның эшенә моңарчы бер дә катнашмый иде. Гөлшәһидә белән дә аның махсус сөйләшкәне юк иде. Коридорда Саматовның тавышы ишетелде. Диләфрүз ялт итеп ишеккә борылды. Әмма Гөлшәһидәнең үзенә карап торуын күргәч, туктап, башын аска иде. Аннары үз-үзенә сөйләнгән кебек, Сәләх абыйны эшеннән алалар икән, диде. Алып бик яхшы эшлиләр. Ак халат астында таш бәгыр. Алай ук түгел инде, кешене гел каралтырга. Булай итеп, бик яраткан кешеңне яклаганда гына әйтергә мөмкин бит. Гөлшәһидә моны аңлады. Үз сүзләре өчен уңайсыз булып китте. Диләфрүзгә гафу ит дип әйтте дә тиз генә ишеккә юнәлде. Ай, бик каты рәнҗетте ахрысы ул мескен Диләфрүзне. Вестибюльдә буйрыклар тактасы янында берничә врач үзара нидер кызу-кызу сөйләшәләр иде. Гөлшәһидәне дә дәшеп алдылар, укыдыгызмы дип сорадылар. Гөлшәһидә бер нәрсә дә укымаган иде. Дәвалаучы врач Сәләх Саматовны үз эшенә җавапсыз каравы өчен дәвалау эшеннән алып, приемный покойга күчерү турында приказ бар икән. Гөлшәһидә моңа аз гына да гаҗәпләнмәде. Ләкин шушында басып торган Клавдия Сергеевна аңа һич бер сәбәпсез нисез «Кеше бәхетсезлегенә сөенмәгез әле!» дип әйтеп ташламасынмы? Гөлшәһидә шаккатты. Кайдан алып әйтәсез моны, Клавдия Сергеевна? Ой, сөеклем, минем күзләр күпне күрә. Юк, сез бер ни дә күрмисез. Гөлшәһидә кырт борылды да Алексей Лукич кабинетына кереп китте. Һәм ишек төбендә уңайсызланып туктап калды. Баш врач янында Сәләх Саматов үзе басып тора иде. Гафу итегез, Алексей Лукич, мине чакырткан идегезме? Утырыгыз, диде баш врач. Һәм үзе кызарып бүртенгән Саматовка таба борылды. Сез моның өчен дә миңа рәхмәт әйтегез, Сәләх Саматович. Мин сезне судка тартырга тиеш идем. Шәпчемәгез, барыгыз, эшегезне Ирина Семеновнага тапшырыгыз да, үзегез приемный покойга. Сүз бетте. Саматов Гөлшәһидәгә зәһәр караш ташлады да, әйтерсең ул гаепле. Тагын кыза, яный, куркыта башлады. Янәсе Маһира Хәбировнаның гаебен аңа тагарга маташалар. Янәсе ул берәүләрне күтәреп, берәүләрне батыручы профессорны бөтен дөньяга фаш итәчәк. Ул менә шушы Мадоннага урын әзерли, дип Гөлшәһидәгә ташланды. Алексей Лукичның үзен дә шүрләтергә маташты. Аннары ишекне бәреп чыгып китте. Ни өчен Сәләх Саматович мине бутый? Минем нинди катнашым бар? Дип сорады соң чиккә кадәр хурланган Гөлшәһидә. Алексей Лукич тәмәке кабызды. Берничә суырды һәм якынрак килеп утырырга кушты. Менә ни өчен мин сезне чакырттым, иптәш Сафина, диде ул Гөлшәһидәнең ачынып соравын бөтенләй ишетмәгәндәй. Күрәсез, бездә шактый зур күңелсез хәлләр булды. Җитмәсә, Маһира Хәбировна бүген иртән өенә кайтканда егылып аягын имгәткән, эшкә чыга алмый. Ни сөйлисез, Алексей Лукич? Бик каты имгәткәнме? Әйтә алмыйм. Бераздан барып карармын. Сез аның бүлегендәге авыруларны беләсез. Берничә көн карап торуыгызны үтенәм. Әбүзәр Гиреевич белән дә, Вера Павловна белән дә сөйләштем. Укуларыгызга зыян килмәс.
Маһира Хәбировна да үтенә. Сәлих Саматовичның мондый сүзләреннән соң миңа... Аның сүзләренә игътибар итмәгез. Аңлашылмый торган мәсьәләләр килеп чыкса, миңа да, өлкән коллегаларыгызга да мөрәҗәгать итегез. Тартынмагыз. Маһира Хәбировнаның телефоны бар. Гөлшәһидә бер мәл уйланып торды. Бүген ул мондый йөкне күтәрергә бик үк әзер дә түгел иде. Ләкин ул чигенергә дә яратмый иде. Шунда ук терапия бүлегенә менде. Диләфрүзне чакырды. Маһира ханымның бәхетсезлеккә очравын әйтте. Диләфрүз белә булып чыкты. Маһира ханым аңа шалтыраткан икән. Менә ауруларның тарихлары. Диләфрүз күтәрелеп карамыйча гына Гөлшәһидә алдына калын гына папка салды. Гөлшәһидә тарихларны берәм-берәм алып карый башлады. Диләфрүз кереп чыгып йөрде. Ауруларның хәлләрен, төнне ничек үткәрүләрен сөйләде һәм берничә тапкыр сүзне яңадан Саматовка күчерергә омтылып карады. Күрәсең, әйтәсе сүзе бар иде. Ләкин Гөлшәһидә моны сизсә дә, сизмәмешкә салышты. Шуннан соң Диләфрүз дә сестра булып кына сөйләшә башлады. Ханзафаров дигән бер авыру төнне дежур иткән сестраны тинтерәтеп бетергән. Сестраның йылы-йылы күзләре шешенгән. Ничек инде, дип аптырады врач. Сез аның белән үзегез сөйләшегез. Ул әллә нинди сәер кеше. Курка, минут саен сигнал бирә. Тиз генә килмәсәләр әрли, яный, эшеңнән кудыртам дип әйтә. Лена яңа кеше, яшь тә. Гөлшәһидә Маһира ханымга шалтыратып хәлен сорады. Алексей Лукич белән сөйләшкәнлеген әйтте. Шуннан соң Маһира ханым аңа авырулар турында сөйләп киңәшләрен бирде. Ханзафаровны 6-нчы палатага күчерергә кушты. Анда кичә генә бер урын бушаган. 1 минуттан инде Гөлшәһидә Диләфрүзне ияртеп, авыруларны карарга китте. Иң башта Галина Петровналар палатасында булды. Актыктан Сахалинга барып керделәр. «Эй, Ходаның рәхмәтле көне!» дип ачык чырай белән каршы алды аны караватында утырган артист. «Әйтәм, иртәдән бирле уң кашым тарта. Сез керергә булган икән. Ах, нинди матур сез бүген, Гөлшәһидә ханым. Татарлар әйтмешли, айның 14нче кичәсе кебек. Мин әле бүген иртән генә үзебезнең егетләргә...» Ул Зиннуров белән Балашов ягына баш бармагы белән төртеп күрсәтте. «Эффект булсын өчен баш геройны сәхнәгә нинди зур хәзерлек белән чыгаруыбызны сөйләгән идем. Ә сез, Гөлшәһидә ханым, бер нинди әзерлексез нисез килеп кердегез дә, бөтен палатаны балкыттыгыз. Тик менә врач булып хаталык ясагансыз. Артистка буласы калган. Менә без сезне сәхнәгә чыгара белер идек». Әгәр юл куйсаң, бу артистның тиктормас теле көне буе да такылдап туймаячак. Гөлшәһидә әдәп саклап бераз тыңлады да, аны бүлдереп, Маһира ханым аягын имгәтүен, авыруларны карау вакытлыча үзенә йөкләтелгәнлеген әйтте. Һәм шунда ук обход икәнлеген, юк-бар сөйләшүгә вакыт юклыгын сиздертеп, Николай Максимовичның хәлен сорады. Тамыр тибешен тикшерде, йөрәк тибешен тыңлады, канын кайчан алулары, нинди дарулар эчүе турында сорады. Диләфрүзгә нәрсәләр эшләргә кирәклеген әйтте. Ә артист сөйләшергә җай гына көтеп утырды. Әбүзәр Гиреевич яки Маһира Хәбировна булса, мин, карт җүләр, әле әзрәк зарланган булыр идем. Сезгә мин бары кадрилгә әзер дип кенә әйтә алам, Гөлшәһидә Бадриевна. Һәм бик начар эшлисез, диде Гөлшәһидә. Бүгеннән сез минем сүзләрне шаяртуга бормагыз. Мин дәвалаучы врач булып сөйләшәм. Төшендем, диде карт артист кулын күкрәгенә куеп. Дәвалаучы врач буларак, Николай Максимович, минем сезгә бер үтенечем бар, диде Гөлшәһидә елмаеп, һәм Ханзафаров турында сөйләп бирде. Калҗасы бик үк майлы түгел икән, диде артист, баш очында яткан Балашов белән Зиннуровка карап. Ничек, егетләр? Артельгә алабызмы? Алыйк, диделәр тегеләр. Гөлшәһидә Балашов янына күчеп утырды. Балашовка инде караватында утырып торырга рөхсәт иткәннәр. Аның хәле элеккедән күп яхшы. Ул бер нәрсәдән дә зарланмады. Ләкин Гөлшәһидә аның йөрәген һәм тамыр тибешен тыңлагач, Андрей Андреевич, конструкторлык бюросын вакытлыча ябарга туры килер, диде. Гөлшәһидә Бадриевна, зинһар, эштән аера күрмәгез, диде Балашов ялварып. Юк, Андрей Андреевич, ярамый. Диләфрүз, китапларны җыеп алырга, чертеж тактасын складка чыгарып бикләргә.
Шулай, кычыткан белән чабыгыз, дип кычкырып җибәрде артист. Югыйсә, гел миңа гына эләгә. Беләсезме, Гөлшәһидә Бәдриевна, Андрюша нәрсә белән мәшгуль? Ком дачасы проекты төзи ул. Гөлшәһидә артистның сүзенә игътибар итмичә, Андрей Андреевич, иртәгә кадәр ятып кына торасыз, диде. Тәбрик итәм, Андрюша, дип тагын сүзгә кушылды Николай Максимович. Зиннуров әле һаман ятып кына тора иде. Ләкин йөрәк тибү тавышы инде чистарган. Тамыр тибеше нормаль, температурасы да рәтләнгән. Аны караганнан соң Гөлшәһидә канәгать булып калды һәм елмая төшеп, "Сез дә эшләп ятасызмы?" дип сорады. Зиннуров өчендә Николай Максимович җавап бирде. Ул монда, Гөлшәһидә ханым, иҗат командировкасына килгән. Аңа тимәгез инде. Язучылар җыелышына җибәргән хатын укыдыгызмы? Газетада бар иде, радиодан да әйттеләр. Сезгә дә сак булырга кирәк, Хәйдәр абый. Шуңа күрә кыл тибрәтми ятам, дип елмайды Зиннуров. Гөлшәһидә урыныннан торгач, артист тагын туктатты. Шулай да, иптәш врач, сез бик үк гадел кеше түгел икән. Безне, Андрюша белән икебезне сөендердегез, ә Хәйдәргә прәннек бирмәдегез. Гөлшәһидә ишек төбендә туктады һәм елмаеп, "Сез бик күп сөйлисез, Николай Максимович. Авырга килмәсен", диде. Килгән кадәресе дә бик җиткән инде. Бар иде заманнар, матур кызлар сәхнә артына кереп, миңа кочак чәчәк бирәләр иде. Ә хәзер ачы дару да клизма. Гөлшәһидә кулын селтәп чыгып киткәч, артист бер пафос белән өстәде. Я Рабби, дөньяга ни кадәр матур хатын-кызлар яраткансың. Ә мин кулыңа больница түшәге. Шулмыни инде синең илаһи кудрәтең? Ак чәчәкләр. Алтынчы бүлек. Авыру кеше гел үз ширен генә сөйли диләр. Алай ук түгел шул. Кешенең табигате үк ширле булырга яратмый. Сырхау булганда да әле аны яшерергә, күрсәтмәскә тырыша. Инде бу гадәти хәлдән узган икән, больницага килеп йыгылган икән, монда да ул авыруын мөмкин кадәр онытып торырга тырыша. Үзенә җан азыгы эзли, әле берсе, әле икенчесе белән сөйләшә, китап укый, радио тыңлый, телевизор карый, домино, шахмат уйный. Йөри алучылар кичләрен ял бүлмәсенә җыелалар. Биредә иң күңелле һәм иң шау-шулы урын доминошылар өстәле. 4 кеше дөньяларын онытып, шакмак суга, унлап 15ләбе карап тора. Элекке авыл хуҗалыгы министры доминошылар арасында главный консультант булып алган. Хатын-кызлар күбрәк телевизор янында. Аларның кайберләре биредә шелтәр бәйли, чигү-чигә, Асия янында җыелганнары тапшырылмаган хатларның русчасын тын да алмыйча тыңлыйлар. Хатын-кызлар әлбәттә барысы да Галия яклы. Искәндәрне тетеп салалар. Арадан берсе Искәндәр хәзер дә бар икән, Галия да исән икән ди. Һәм шуннан алар китаптан аерылып, үз Галияләре, үз Искәндәрләре турында сөйләп китәләр. Аннары Асия яңадан укый башлый. Хатыннар яңадан тын гына тыңлыйлар. Кайберләре халат җиңе белән күз яшен сөртеп алалар. Кызыклы урыннарында елмаешып куялар. Иң мөһиме шунда. Алар ширләрен онытканнар. Алар Галия язмышы белән яшиләр. Ләкин больницада төрле авырулар бар. Кайберәүләр мондый вакытлы онытылу бәхетеннән дә мәхрүм. Алар күзләрен билгесез бер ноктага текәп, гомерләренең актык көннәрен, актык сәгатьләрен саныйлар. Күзләрендә гаҗәеп тирән моң, ә күңелләрендәгесен бер Ходай белә. Сахалинда ятучы Ханзафаровны исә тегесенә дә, бусына да кертеп булмый. Ләкин ул да газаплана. Бик каты һәм үзенчә газаплана иде.
Ханзафаров гомере буенча үзен тел тимәслек кеше итеп санап килде. Кул астындагы кешеләрдән дә гел кадер-хөрмәт кенә күрде. Учреждениесендә аның исемен гел башкалардан айырып, өстен куеп, олылап әйтәләр иде. Больницада башкалар белән бер рәткә куйгач, ул шул хәтле кимсенде, ачуыннан күлмәгенә сыймый башлады. Шуның өстенә аның бүтәннәр кебек үк үлү ихтималы да бар иде. Николай Максимовичның үртәп көлүләрен ишетә башлагач, ул шак катты, кызарынды, бүртенде, протест ясады. Баш врачка, профессорга, өлкә комитетына шалтыратам, жалу бирәм дип шәпшеде. Ләкин янаса да, моны тормышка ашырырга ашыкмады. Ник дисәң, бу палатадагы кешеләр дәрәҗәләре белән аңардан бер дә ким түгел. Берсе халык артисты, икенчесе атаклы конструктор, өченчесе язучы. Бүген кич Гөлшәһидә аңа әллә чынлап, әллә юри генә «Иптәш Ханзафаров, сезне яңадан иске урыныгызга күчерәбез» дигәч, Ханзафаров чынлап та аптырап, «Юк, иптәш врач, мин бу палатадан бер кая да китмим» дип куйды. Һәм палатадагылар барысы да көлеп җибәрделәр. Николай Максимович янә бер шаяртты. «Гөлшәһидә ханым, ашыкмагыз, иптәш Ханзафаров сынау срогын тутырмады әле. Төннәрен һаман бармагын сигнал төймәсенә куеп йоклый. Кабинетында гел кнопка басарга өйрәнгәнгә, монда да личный секретары бар дип уйлый ул». «Ялган!» диде Ханзафаров. «Минем караваттагы сигналны бөтенләй алып ташласагыз да сүзем юк». Аннары, дип дәвам итте Николай Максимович бик җитди төс белән, терелеп чыккач, барлык телефоннарын кистерергә сүз биргәне юк әле? Бирмим дә. Ни өчен сездә инфаркт була язган беләсезме, иптәш Ханзафаров? Дип кинәт сорады артист. Белмисез, врачлар да сезгә әйтми моны. Сезнең инфаркт телефон аркасында. Бары тик шуннан гына, әйе. Хәзер фән шундый бер нәрсәне ачкан ди. Телефон аппараты сөйләшкәндә гел яшерен нурлар җибәреп тора икән. Шул яшерен нурлар йөрәкне ашый икән. Миңа ышанмасагыз әнә, Андрей Андреевичтан сорагыз. Техникада ул профессор. Шулай бит, Андрюша? Әйе, шундый хәбәрләр йөри. Ханзафаров эндәшмәде. Ул тынып, түшәмгә карап ятты. Ул арада сүз инде башкага күчте. Обход вакыты түгел, ни сөйләсәң дә ярый. Николай Максимович белән Гөлшәһидә театр, артистлар дөньясы турында сөйләшеп алдылар. Аннары халыкара хәлләргә кагылдылар. Сүзгә Балашов белән Зиннуров та кушылды. Кыскасы, ким дигәндә 5-10 минут вакыт үтте. Бары тик шуннан соң гына тып-тын яткан Ханзафаров кинәт бөтен палатага кычкырып көлеп җибәрде. Ханзафаровның бу сәер гадәтен палатада белеп өлгермәгәннәр иде әле. Үз системасына караган практик мәсьәләләрдә гаять өлгер Ханзафаров күнегелгәннәрдән аз гына читкә чыгуга, акрын уйлаучы кешегә әверлә дә китә икән. Кешеләр инде онытып бетергән шаяруларның мәгънәсе аңа бик соң барып җитә. Тыңлап торсаң, бу артист чынны сөйли диярсең. Телефон турында. Артистлар алар, иптәш врач, гел алдылар. Шуңа күрә мин бер тапкырда үзем билет алып театрга барганым юк. Я Рабби, дип кычкырып җибәрде Николай Максимович. Кичә үлгән булсам, белми каладыр идем. Казанның караңгы почмагында шундый бер экземпляр да бар икән әле. Хайдар, диде ул язучыга. Һич шиксез бу турыда фильетон яз. Һиндстан джунглиларында түгел, Илләт урманнарында да түгел. Безнең шәһәрдә шундый бер кыргый җанвар табылды. Аның гомеренә бер тапкыр да театрга барганы юк диген. Театрның хәтта нәрсә икәнен дә белми диген. Исем шәрифләре белән әйтеп яз. Монысы инде чамадан тыш иде. Ханзафаровның хәтере калды. Йөзенә берчек тир чыкты. Иптәш врач алдында мине мыскылламагыз, Николай Максимович, диде. Мин совет учреждениесында эшлим. Аны караңгы почмак дип атарга артистлар судан коры чыга беләләр. Мин иптәш Ханзафаров, диде Николай Максимович бик җитди сөйләшкән булып. Сезнең учреждениенең исемен дә белмим. Мин аның җитәкчесе Ханзафаровны гына беләм. Ул менә шаһитлар алдында театрга йөрмим дип үзе әйтте.
Ханзафаров язучы яткан якка шикле караш ташлап алды. Шайтан белсен, ул мыштым монда авырып ятамы, әллә материал җыеп ятамы? Шулай хәйлә курмасалар, язучылар каян барсын белеп бетерерләр иде. Ханзафаров тынып калды. Һәм 5 минуттан соң да, 10 минут, 20 минуттан соң да сүз әйтмәде. Күрәсең, шынлап торып вәсвәсәгә төште. Больницага беренче килгән көннәрдә ул сестралар китереп биргән һәр даруның исемен аерым дәфтәргә теркәп барды. Янәсе, яхшы карап бирегез. Ул бу булса, башыгыз китәр. Артист үрти башлагач, Ханзафаров бу язуларын ташлады. Әмма хәзер шул дәфтәрен тапмагач, мөгаен шәлдергәннәрдер дип коты очты. Чөнки анда кешегә күрсәтергә ярамый торган нәрсәләр дә бар иде. Ләкин палатадагылар Ханзафаровны оныттылар ахрысы. Гөлшәһидә Зиннуровтан нәрсә язуы турында сорады. «Мәхәббәт турында роман яза ул», диде Николай Максимович. «Чыннан да мәхәббәт турындамы?» дип кайтарып сорады Гөлшәһидә. Артист Зиннуровка авыз ачарга да ирек бирмичә үзенекен итте. «Язма, дустым, мәхәббәт турында. Чөнки чын мәхәббәт хәзер юк. Кая киткән?» дип гаҗәпләнде Гөлшәһидә. «Ваклап җилгә очырып бетердек. Менә мин сезгә шушы больницада булган бер хәл турында сөйлим». Артист торып аякка басты һәм Гөлшәһидә каршына килде. «Минем биредә, Аллага шөкер, беренче ятуым түгел, май ахырлары иде. Бер төнне күзгә йокы кермәгәч, шыпырт кына бакчага чыктым. Шама белән ярты төн узган. Күктә тулган ай йөзә. Шул айга гашыйк булып, бакчада сандугачлар тилереп сайрый. Беләсезме, сандугачлар ничек сайрый?» Гөлшәһидә авыл кешесе, бәлки белә торгандыр. Ханзафаров белми дә белми, ник дисәң, гомере аның кабинетта телефон шалтыравын тыңлап кына үткән. Сандугачлар булай сайрый. Башта әллә кайдан караңгыдан ата сандугач очып килеп ботакка куна да чутылдап җибәрә. Шулай өзелеп сайрый, ул ана сандугачны янына чакыра. Тегесе тиз генә килми, назлана, боргалана, ата сандугач тагында дәртләнебрәк сайрарга тотына. Шул хәтле нечкә, шул хәтле моңлы итеп сайрый. Мәхәббәтен шулай сибә, җан түгел, таш эрердәй була. Миңа калса, сайраган чагында ата сандугач үз җырының ләззәтеннән үзе дә тәмам исерә. Күзләрен йомып, бөтен дөньясын онытып, саф мәхәббәтен мактый. Шул чак кайдандыр икенче куактан ана сандугач җавап бирә. «Мин монда, җаный, ләкин янына барыйм микән, юк микән?» дип тагын әзрәк назлана. Ата сандугач тагын да шәбрәк итеп сайрый башлый, тавышында шатлык та сөенү генә. Ана сандугачның күңеле тәмам йомшара. Ул яры янына очып килеп куна. Тегесенең куанып сайрауларын әйтерлек тә түгел инде. Дөньяда ни хәтле композитор бар, һәммәсе диярлек сандугач җырын музыкада биреп карарга тырышканнар. Хәзер дә тырышалар. Әмма иң атаклыларының да биреп җиткерә алганнары юк. Николай Максимович сөйләгәндә, палатада сандугач тавышлары ишетелеп торды кебек. Гөлшәһидә нәкъ театрдагыча аңа сокланып утырды. Гап-гади сүзләр белән сандугач сайраган тавышны да, аның ләззәтен дә биреп булыр икән. Акъяр әрәмәлекләрендә ул сандугачлар сайравын аз тыңламады. Әгәр шул турыда сөйләп бирергә кушсалар, юк, булдыра алмас иде. «Менә шул», дип дәвам итте артист. «Сандугачларның тилереп сайрауларын тыңлый, койма буена бардым. Койма артында егет белән кыз сөйләшә. Кызы чаркылдый, егете мыркылдый. Давай, үптер, ату! Авызыңнан аракы исе килә!» дип чиный кызы. Соңыннан ни булганын сөйләмим, сандугачлар куркып очып киттеләр. Гөлшәһидә башын аска иде. Хикәянең ахыры аңа ошамады. «Менә сезгә тагын бер мисал», дип артист яңадан сөйли башлады. «Көннәрдән бер көнне минем янга бер хатын килде. Больницага түгел, өйгә әлбәттә. 30лар тирәсе булыр. Сөйкемле генә. Иптәш депутат ди. Мине ирем сөйми ди. Ничек инде мин әйтәм сөйми? Акчасын алып кайтмыймы, эчәме, сүгенәме, кыйныймы?
Юк ди, акчасын барысын алып кайтып бирә. Үзенә папирослык кына калдыра. Кыйнамый да, сүгенми дә, эчми дә. 2 балабыз бар, аларны да ярата. Соң нишли мин әйтәм? Шимбә, якшәмбе, дүшәмбе көннәрдә кунырга кайтмый икән бу. Хатын миннән ире белән сөйләшүне үтенергә килгән икән. Бардым. Икесе дә өйдә туры килде. Өйләре җылы, чиста, идәннәре юган, арзанлы гына булса да палас җәйгән, балалары күңелле генә уйнап йөриләр. Ир дигәне пиджагын иңбашына салып, минем янга чыкты. Күрештек. Нишлим соң, иптәш депутат, ди бу миңа. Яратмыйм. Хатынны яратмау начар эш икәнен дә беләм, ди. Хатыны елый башлады. Без сөйләшеп беткәнче гел елады ул. Мин үземчә үгетләгән, уялткан, киңәш биргән, акыл өйрәткән булдым. Үзем эчемнән уйлыйм. Мәхәббәтләре юк икән, минем сафсатам ни пычагыма кирәк. 1 айдан соң бу хатын тагын минем янга килде. Үзе шундый шат. Рәхмәт сезгә, иптәш депутат, ди. Хәзер ирем шимбә көннәрдә генә тегесе янына бара, ди. Шуңа сөенеп килгән икән бу хатын. Булар берсе дә мәхәббәт түгел, Николай Максимович, диде Зиннуров. Булар көнкүреш мисаллары гына. Шуннан бәхәс китте. Ханзафаров бәхәскә катнашмады, әмма тора торгач, кинәт кычкырып көлеп җибәрде. Уйдырма, диде ул. Ышанмагыз. Николай Максимович үз башыннан уйлап чыгара буларны. Артист ул. Моңа да барып җиткән икән, диде Николай Максимович көлмичә генә. Эш пыша. Хәзер халык театрга ашыга. Артистлар соңгы гримнарын салалар, зал гөрли, алкышлар. Мин монда җанлы бүкән булып аунап ятам. Гөлшәһидә җаным, әллә скорый помощь машинасы белән 1 генә сәгатькә булса да мине театрга илтеп кайтарасыңмы? Валлаһи терелеп китәр идем. Һәм шат күңелле артистның күзеннән яшь бәреп чыкты. Ул тиз генә артына борылып, карават башыннан сөлгә алды. Николай Максимович, зинһар, булай дулкынлана күрмәгез. Сезгә һич ярамый. Дип тирән итеп көрсенде артист. Күп нәрсә ярамый безгә. Күңел ни? Аңа йозак салып булмый бит, кадерле Гөлшәһидәкәй. Хәтерлисезме, Тургенев ничек әйткән? Дай мне руку, и пойдем мы в поле, друг души задумчивой моей. Николай Максимович тынмыйча бүтәннәр белән сөйләшермен димә инде. Гөлшәһидә көч-хәл белән генә 1 минут ара табып Зиннуровка эндәште. Сез нинди мәхәббәт турында язасыз? Дип сорады ул кабатлап. Шын мәхәббәт турында язарга исәптә ничек килеп чыгар әле? Хәзергә сызмалар гына, татарчада, русчада. Шул сызма дигәннәрегезне укып карарга ярыймы? Дип шаярып кына сорады Гөлшәһидә. Ул Зиннуров укырга рөхсәт итәр дип башына да китермәде. Ләкин Зиннуров гаҗәпкә каршы: "Укырга иренмәсәгез, рәхим итегез", диде. Гөлшәһидәгә зәңгәр тышлы калын дәфтәр сузып. "Миңа файдагыз тияр, ләкин алдан әйтәм, кызык әйберләр аз. Анда сезгә мәгълүм кешеләр очрар. Әсәрдә, әлбәттә, аларның исемнәре үзгәрер. Бәлки, бөтенләй керми дә калырлар. Тагын бер нәрсә", диде Зиннуров. "Мин сезгә 1нче дәфтәрне генә бирәм. Ул элегрәк язылган. Минем дә больницада 1нче ятуым түгел. Калган дәфтәрләр турында соңыннан сөйләшербез. Бәлки, укырга да теләмәссез әле. Бер үтенечем, югалта күрмәгез. Минем өчен бу дәфтәр дөнья бәясе." Ак чәчәкләр.
8-нче бүлек. Иртәнге аш алдыннан Диләфрүз дарулар өләшеп йөргәндә, Николай Максимович аны култыклап алды да: «Күңел юаткычым, бүген әллә театрга барасыңмы?» – дип сорады. Зиннуровтан ул Диләфрүз дигән исемнең мәгънәсе күңел юатучы икәнен белеп алгач, кызга гел шулай дип иркәләп дәшә торган иде. «Каян белдегез, Николай Максимович?» – дип гаҗәпләнде кыз, чак кына кызарып. «Чыннан да барабыз?» «Белмәскә, син бит бүген лотос чәчәгеннән дә матуррак. Тирә-ягыңа нур балкытып торасың». Николай Максимович, шаяртмагыз инде ичмасам!» Һәм Диләфрүз аның кулыннан ычкынып палатадан чыгып китте. Ә карт артист ике кулы белән башын кысып караватында бик озак уйланып утырды. Кич якынлашып, театр пәрдәсе ачылыр минутлар җитүгә, һәр көн аның йөрәге түзә алмаслык булып әрни башлый иде. Ләкин биредә моны кем аңлый соң? Балашов үзенең самолеты белән ком дачасын гына белә. Зиннуров китабын гына уйлый, ә Ханзафаров мөгаен бер нәрсә дә уйламый торгандыр. Аңлыйлармы соң алар тамашачылар залга тулган чакта куба торган җиңелчә шау-шуның тәмен? Тоялармы соң алар алкышларның артист йөрәген җилкетә торган сихерле көчен? Танышмы соң аларга сәхнәгә чыгарга әзерләнгән чактагы дулкынлануның ләззәте һәм борчуы? Диләфрүз, Диләфрүз, юатмадың син бүген күңелне. Гөлшәһидәнең обходы вакытында Маһирә ханым әле һаман эшкә чыкмаган иде. Николай Максимович аңардан да: «Сез бүген театрга бармыйсызмы?» – дип сорады. «Нигә мондый сорау, Николай Максимович?» Гөлшәһидә Бадриевна, бүтәннәр йөрүенә куанырга гына калдым бит. Аңламыйсызмы ни?» – дип хәйләләде артист. «Театрга йөрү бәхет бит ул». «Төрле чак була торгандыр инде», – диде Гөлшәһидә чыгып киткәндә. Николай Максимович сүзсез генә аның артыннан карап калды. Аның тәҗрибәле үткен күзләре күптән инде Гөлшәһидә белән Диләфрүзнең эчтән сызып яшәүләрен күрә иде. Аннары хатын-кызның нинди кайгы-хәсрәттән янып йөрүен белү, аның иң яшерен йөрәк серләрен ачу Николай Максимович кебек карт артистка артык кыен да түгел иде. Ул бит алар белән көненә әллә ничә тапкыр сөйләшә. Беренче карашта мәгънәсез сыман тоелган сораулары белән тегеләрне кинәт сискәнергә, уңайсызланырга мәҗбүр итә. Тегеләрнең күз карашларыннан, ничек елмаюларыннан, ихтыярсыз хәрәкәтләреннән, кызарып, аптырап калуларыннан һәм бүтән бик күп вак-төякләрдән аларның халәте, рухияләре турында һич тә ялгышмыйча нәтиҗә ясый ала иде. Күрәсең, хәзергә аларның мәхәббәтләре ниндидер сәбәпләр аркасында бер генә яклы. Ә бит андый чакта әле безнең заманда да хатын-кызның хәле бик читен. Кайдадыр Африкада кыз үзенең мәхәббәтен белдерәсе килсә, егеткә ботка пешереп илтә ди. Безнең кызларда андый гадәт юк. Кыз беренче булып мәхәббәтен белдерә алмый. Ул бары тик яшерен янып, яшерен көя генә ала. Көндезге сәгать 4-ләрдә өенә кайтырга вакыт җиткәч, Гөлшәһидә Зиннуровка дәфтәрен кертеп бирде. Ничек, кәгазь батырының язмаларында аз-маз рәт бармы?» Гөлшәһидә моңсу гына елмайды. «Сез, Николай Максимович, мине һәр вакыт уңайсыз хәлгә куясыз», – диде ул җиңелчә шелтә белән. «Мин дипломатия белән генә әйтермен дигән идем». «Дипломатиясе шайтаныма олаксын», – диде артист, аңа сүзен дә әйтеп бетерергә ирек бирмичә. Княгиня Мария Алексеевна нәрсә әйтер диде, без сәнгатьнең башын ашы яздык. Сәнгать туры сөйләшүне генә ярата». «Монда, Николай Максимович, сәнгать әсәре турында сүз бармый», – диде Зиннуров уңайсызланып. «Гади куен дәфтәре. Дөресрәге, хозяйкаларның базарга йөри торган сумкасы турында гына сүз бара. Нәрсә күргән, нәрсә ишеткән, барысын тутырган шул сумкага. Кадерле Хәйдәр, Чеховның куен дәфтәрләрен онытмагыз». Зиннуров авызын учы белән каплап көлеп җибәрде. «Николай Максимович, ак түшәмгә карап ята-ята тилере беттем дип әйтә идегез. Чын икән. Сез чагыштырырга мөмкин булмаган нәрсәләрне чагыштыра башладыгыз. Чехов дөньяга сирәк туа, халкын үлемсез итә торган дахиларның берсе. Ә мин
Әдәбиятның тузан бөртеге. Гөлшәһидә ханым минем сызмаларга андый таләп белән карый торган булса, мин аңа бүтән бер дәфтәр дә бирмим. Үпкәләмәгез, диде Гөлшәһидә. Сез бит минем фикеремне белмисез әле. Әллә белергә дә теләмисезме? Мин сезгә шул өмет белән биргәндә идем. Турысын әйтәм, кызыксынып укыдым, Хәйдәр абый. Бер-берсенә бәйләнмәгән кыска-кыска эпизодлар, барысы бергә бик тулы образның чалымнарын тудыра. Мин дә ул кешене бераз беләм. Кайчанда булса, аның семьясы турында, өй хәлләре турында бер сөйләрмен. Ул ягы да кирәктер бит. Ләкин сез аның мин белмәгән якларын күргәнсез. Калган дәфтәрләрегезне даулашып булса да алып укыйм, дип елмайды Гөлшәһидә. Бүтән дәфтәрләрдә карт юк инде. Больницадан соң мин аның өенә бардым. Ләкин ул эшкә чумган иде. Юк-бар нәрсә турында озак сөйләшеп утырырга вакыты да булмады. Башкалары булыр? Шунда яңадан Николай Максимович сүзгә кушылып әңгәмәне үз җаена борды. Гөлшәһидә җаным, сез бу мыштымны алай бер катлы бәндә дип уйлый күрмәгез. Беләсезме, ул дәфтәрен сезгә ни өчен укырга бирде? Аның исәбе алтын. Ул романының яртысын сездән яздырмакчы була. Белеп торыгыз? Әйе, гонорарын бер тиен дә бирмәячәк. Әгәр шундый эш минем кулымнан килсә, мин бик рәхәтләнеп булышыр идем, дип елмайды Гөлшәһидә. Гонорар миңа кирәкми. Менә вәгъдә иман. Николай Максимович кулын Хәйдәргә сузды. Менә шулай оештыралар эшне, Хәйдәр дус. Гөлшәһидәне бушлай кыдалаган өчен мине дә коньяктан калдырмассыз дип уйлыйм. Ханзафаровтан башкалары барысы да көлеп җибәрделәр. Аннары сүз тагын уены көлкесе белән үз җаена агып китте. Гөлшәһидә Зиннуровтан икенче дәфтәрне сорады. Бүген шимбә, иртәгә ял көне, укыр идем. Зиннуров: бүген бирә алмыйм. Сезне үпкәләтермен дип куркам, диде. Мине? Ни өчен мин үпкәләргә тиеш? Дип гаҗәпләнде Гөлшәһидә. Минем турыда язмый торгансыздыр бит. Минем язулар, Гөлшәһидә ханым, базар сумкасы дип әйттем бит. Базар сумкасында ни булмас? Кайчак базарда арзанлы әйберләргә дә күз кыза бит. Тыңламагыз шуның сүзен, Гөлшәһидә Бәдриевна, дип артист тагын сүзгә кысылды. Ул ни язганын үзе дә белми. Сезгә театрга барыр алдыннан фәкать күңелле әйберләр турында гына уйларга кирәк. Мәсәлән, уң ягыгызга кем утырыр? Сулыгызга кем туры килер? Каршыгызда кем булыр? Мин үзем алдымда яшь кенә кыз утыруын яратам. Һәм һәр вакыт аның алсу колак яфрагыннан яки чәч толымыннан тартасым килә. Ярар, Николай Максимович, мин дә кемнең булса да колак йомшагыннан тартырмын, дип елмайды Гөлшәһидә сәгатенә карап алып. Вакыт чыннан да күп калмаган икән. Ханзафаров Гөлшәһидә палатада чакта сүзгә катнашмады. Әмма ул чыгып китүгә кинәт кычкырып көлеп җибәрде. Кыдаладым, имеш! Шундый матур яшь хатын бер аягы белән кабергә басып торган Зиннуровның акчасына кызыгыр дип уйлыйсызмы? Бу юлы инде палатадагылар өчесе дә тыйыла алмыйча көлеп җибәрделәр. Зиннуров Ханзафаровка карап татарча: "Иштең, абзый, ишәк чумарын", диде. Әле ерак китмәгән Гөлшәһидә палатадагы көлү тавышын ишетеп бер генә минутка туктап калды. Әллә миннән көләләрме дип уйлап алды. Кинәт күңелсез булып китте. Дөресен әйткәндә, аның театрга бик үк барасы да килми иде. Диләфрүз аңа Шүрәлегә бер артык билетым бар, барырга теләмисезме дигәч, ул аның хәтере өчен генә риза булды. Һәм театрга барган чагында гына ни өчен Диләфрүзнең бер билеты артып калган дип уйлады. Ул Саматов белән Диләфрүз арасында нидер барын күптән сизсә дә, моны җитди мөнәсәбәт дип күз алдына китерә алмый иде. Аныңча, Диләфрүз кебек тирән һәм саф тойгылы кыз Саматов кебек буш бугазны, гәрчә ул врач булса да, чынлап торып ярата алмас. Гөлшәһидә шулай уйлый да бит. Ләкин
хаклымы соң ул? Кайчак ирле хатынлы кешеләрне күреп, булар ничек бергә торалар икән? Һич тә пар килмәгәннәр бит дип гаҗәпләнәсең. Алар искиткеч тату гомер сөрәләр булып чыга. Шуның шикелле мәхәббәт мәсьәләсендә бер нәрсәне дә үз аршыныңа үлчәргә ярамый шул. Әгәр барлык кызларның да күңелләре бер төсле булса, һәм алар барысы да бер төсле уйлап, барысы да бер шибәр егеткә генә гашыйк булсалар, бик әкәмәт булыр иде ич. Гөлшәһидә үзе дә ихтыярсыздан көлеп җибәрде. Диләфрүз белән Фаеда очраштылар. Башта алар бер-берсен танымыйчарак тордылар. Чөнки моңарчы гел бер-берсен ак халат кигән килеш күреп гадәтләнгәннәр иде. Матур күзле, ясап куйган шикелле нәфис иренле Диләфрүз гәүдәгә дә бик сылу икән. Биле йөзек аркылы үтәрдәй нечкә. Куе кыңгырт чәче иңнәренә бөдрәләнеп төшеп тора. Гөлшәһидә исә буйга аңардан озынрак, кара карга канаты төсле шем кара тылымнарын биек итеп артка төйеп куйган. Кара чәч, кара күз һәм кара каш, алсу ак йөз, нәфис ачык муен, зифа буена килешеп торган кара йон күлмәк, биек үкчәле туфли кигән матур аяклар аны башка хатын-кызлардан шактый аерып тора иде. Һәр хәлдә Фаеда Диләфрүз белән култыклашып йөргәндә, алар артыннан ирләр шактый еш пышылдашып калалар иде. Алар Диләфрүз белән юк-барны сөйләшеп йөри бирделәр. Ләкин Гөлшәһидә Диләфрүздән олырак та, тәҗрибәлерәк тә иде. Ул Диләфрүзнең күзләре уйнавыннан биредә кемнедер эзләвен бик тиз сизеп алды. Кайчак ул бөтен гәүдәсе белән калтыранып китә. Мине саклый күр дигәндәй, Гөлшәһидәгә ныграк сыена. Кайчак киресенчә, каядыр еракка очарга ашкына кебек. Менә ул адымнарын әкрен әйтте. Гөлшәһидәнең беләген кысты. Гөлшәһидә ул караган якка карады. Зур көзгедә таралмаган җирән чәчле, күперенке юбкалы бер кыз белән янәшә басып торган Саматов күренә иде. «Үкчәмә нидер булды», дип Диләфрүз Гөлшәһидәне баскычка таба алып китте. Кинәт Гөлшәһидә үзе сискәнеп туктап калды. Чәчен ирләрчә кыска итеп кистергән, өстенә бик тар күлмәк кигән, муенына нечкә алтын чылбыр белән түгәрәк кулон таккан, ялангач беләгенә төймә хәтле алтын сәгать бәйләгән җете кызыл иренле бер кыз белән Мансур баскычтан менеп килә иде. Беренче очрашкан көннән соң Гөлшәһидәнең Мансурны күргәне юк иде. Ул чакта Мансур аңа шактый олыгайган, ябыккан кебек тоелган иде. Әйбәт костюм, ак галстук белән ак күлмәк, очлы борынлы яңа ботинкалар, төзәттерелгән чәч бүген аны тәмам яшәрткән. Теге вакытта Гөлшәһидәнең күзенә аеруча ташланып, йөрәген әрнетеп үтеп алган ак чигә чәче дә бүген беленер-беленмәс кенә күренә иде. Әнә теге коричневый костюмлы егет белән килә торган кыз кем, белмисеңме? Дип сорады ул Диләфрүздән. Мансур абый белән килешен әйтәсезме? Доцент Яңгураның балдызы, врач Илһамия Искәндәрова. Гөлшәһидә Мансурның Яңгура клиникасына эшкә урнашуы турында ишеткән иде инде. Әнә кем өчен тырышкан икән Яңгура, дип эшеннән уйлап алды Гөлшәһидә һәм тиз генә Диләфрүзне читкә тартты. Минем дә үкчәм әллә нишләде, диде. Алар тамаша залына кереп утырдылар. Залда әле карт-корылар гына иде. Диләфрүз тәҗрибәлерәк булып, үз кайгысы күз алларын томаламаса, Гөлшәһидәнең үкчәсенә ни булуын да бик яхшы аңлар иде. Ләкин ул моңаеп утырды. Залда бер кемне дә күрмәде. Диләфрүз Саматовны ярата. Күңелләренә кер кунмаган, алданмаган һәм алдану ихтималын күз алдына да китермәгән яшь кызлар мәхәббәте белән сөя иде ул аны. Ул әлбәттә Саматовның җиңел холыклылыгын күрә, әрни, сызлана, йылый. Әмма Сәләхне очратуга барысын да шунда ук оныта, аны гафу итә иде. Соңгы вакытларда Сәләх аңа карамый да башлады. Ләкин шулай булса да, Диләфрүз аның сөйләгән сүзләре, вәгъдәләре барысы да ялган булган икән дип уйлый алмый иде. Бу аның башына сыймый. Шундый нечкә хисне ничек инде таптасын? Кеше бит чәчәкне дә таптамый. Ләкин кичә Саматовның телефоннан
ниндидер бер хатын белән театрга бару турында вәгъдәләшүен ишеткәч, күңелендә көнләшү тойгысы кузгалды һәм юлына аркылы төшүчене үз күзе белән күрер өчен үзе дә театрга 2 билет алды һәм юлдашка Гөлшәһидәне чакырды. Күрәсең, хатын-кызның иң шәфкатьле дигәнендә дә мәкер җитәрлек икән. Әгәр йөрәге булса, Саматов Диләфрүзнең егеткә юри үч итеп Гөлшәһидә белән килгәнлеген аңлар. Диләфрүз Саматовның Гөлшәһидәне күрә алмавын белә иде. Тәнәфес вакытында сүз куешкан кебек алар икесе дә урыннарыннан тормадылар. Программа укыган булып утырдылар. Икенче тәнәфес вакытында алар янына доцент Яңгура килде. Ул да биредә икән. Театрда күңелсезләнеп утыру килешми, диде ул, икесе белән дә бик ягымлы күрешкәннән соң. Әйдәгез бер йөреп керик. Гөлшәһидә урыныннан торды. Аның ачуы килде. Ни дип мискенләнеп утырырга? Дөнья аларныкы гына түгел ич. Диләфрүз чыкмады. Дустыгыз нигәдер бик күңелсез күренә, диде Яңгура елмаеп. Хәер, яшь кызларның нидән күңелсезләнүе билгеле инде. Яңгурадан нәфис хушбуй исләре аңгып тора иде. Озын буйлы, маңгай өстендә бер тутам ак чәчле, әйбәт киенгән Яңгура залда бик эффектлы итеп йөрде. Ул аз гына кыланчыклана иде бугай. Гөлшәһидә моны сизеп алды, әмма битәрләмәде, чөнки үзе дә кайчак бу гөнаһтан азат түгел иде. Аннары гөнаһысы булмаганда да барыбер буй күрсәтә дип әйтәләр бит аның турында. Башта алар медицина хәлләре турында сөйләшеп йөрделәр. Дөресрәге, Яңгура сөйләде. Аның зур белемле, эрудицияле булуы, яңа әдәбиятны нык карап баруы сизелә иде. Вакыт-вакыт Гөлшәһидә уңайсызланып та калгалады, чөнки ул күп нәрсәдән хәбәрдар түгел иде. Әнә, безнең яшьләрне күрәсезме? Диде Яңгура, медицина турындагы әңгәмәне бүлеп, һәм теге яктан баручы Мансур белән Илмирага ымлап алды. Сезнеңчә ничек? Пар килгәннәрме? Балдыскай тәки авылга китмәде бит. Таныштырыйммы? Без таныш, дип ялганлады Гөлшәһидә. Мансур сәләтле яшь хирург, диде Яңгура. Һәм шактый гына тәҗрибәдә җыеп кайткан. Минем сотрудникларым аны килүе белән үк яраттылар. Мин бик шатмын, диде Гөлшәһидә, таркау гына. Бу инде сезнең игътибар нәтиҗәсе. Ихтимал, диде Яңгура тыйнак кына. Ләкин сез теге вакытта да дөрес әйткәнсез. Әзрәк үз сүзле шул. Хәер, шомартырбыз әле. Дулкыннарга эләккәч, таш ташымара. Мансур Гөлшәһидәне күрми идеме, әллә күреп тә күрмәмешкә салына идеме? Һәр хәлдә Гөлшәһидә ягына бер генә тапкырда күтәрелеп карамады. Янына килеп исәнләшмәде. Аның бөтен игътибары Илһамиягә юнәлгән иде кебек. Ләкин көтелмәгән бер хәл булып алды. Илһамия Мансурга терсәге белән төртеп, шактый кычкырып, «Кара инде безнең җизнине!» диде. «Апа өйдә юктан нинди оста файдалана! Кемне эләктергән?» Мансур башын күтәрде һәм Яңгура янында Гөлшәһидәне күргәч, күзләре киң булып ачылып китте. Гөлшәһидә аңа җиңелчә генә баш иде. Мансур да баш иде. Звонок булды. Халык залга керә башлады. Яңгура Гөлшәһидәне урынына кадәр озатты. Диләфрүз бик моңсу утыра иде. Гөлшәһидә сөйләштереп карагач та күңеле ачылмады. Инде өс киемнәрен киенеп, кайтырга дип ишек төбендә басып торганда, алар янына тагын Яңгура килеп чыкты. Шуны гына көткән кебек, Диләфрүз тиз генә саубуллашты да китеп барды. Гөлшәһидә аңа бераз үпкәләде дә, әллә аның Яңгура белән бик каласы килә дип беләме? Гөлшәһидә белән Яңгура урамга чыктылар. Шактый салкынайткан, аяк астында кар шыгырдый. Күктә өелешеп йолдызлар җемелди. Һавасы бигрәк әйбәт. Әллә җәяүләп әзрәк үтәбезме, Гөлшәһидә ханым? Гөлшәһидәнең күңелен ниндидер гамьсезлек сарып алды. Аңа барыбер иде. Алар урам буйлап Арча кырына таба киттеләр. Яңгура һаман сөйли дә сөйли.
Гөлшәһидә сүзнең җеп учын югалтмаслык дәрәҗәдә генә тыңлый һәм барысын да шунда ук оныта иде. Чөнки күңелендә башка уй иде аның. Бу тормыш әллә ничек кенә. Минем сөйгәнем башка бер кызны озата китте. Ә мин ул кызның җизнәсе белән барам. Илһамия өенә кайткач, апасына барысында сайрар. Өйдә скандал башланыр. Борылырга да кайтып китәргә кирәк. Әйе шул. Нигә уйнарга? Ул бит бер нәрсә дә аңламый торган кызчык түгел. Яңгура инде үзенең чит илләргә сәяхәте, Лондон, Париж, Рим турында сөйли иде. Мин, әлбәттә, патриот, диде ул. Россия минем туган илем. Ләкин культуралы кешегә бикләнеп ятуда килешеп бетми минемчә. Безнең идеябыз нык. Безгә буржуаз йогынтудан куркырга нигез юк. Киресенчә, алар үзләре бездән куркырга тиеш. Көнбатышта миңа кайбер нәрсәләр ошый икән, моннан кемгә ни зыян? Мәсәлән, андагы ир-хатын мөнәсәбәтләрендәге иреклелек, предрассудыклардан югары тору. Төптәнрәк уйласаң, нәкъ безнең илдә предрассудыкларга урын булмаска тиеш бит. Чөнки без чын мәгънәсендә азат кешеләр. Җәмгыять алдында да, хезмәттә дә ир белән хатын бер тигез хукукта. Анда хатын-кыз иреннән, җәмгыятьтән зависит. Бар да акчага корылган. Акчага сатыла, акчага алына. Шуңа күрә анда бузыклык та җәелгән. Алардагы бузык иреклелекне бездә нык мораль нигезгә куярга мөмкин лабаса. Әйтик, икесе дә бер тигез хукуклы ир белән хатын теләкләре булганда бергә театрга баралар яки сөйләшеп йөриләр икән. Оннан нигә бузыклык эзләргә? Ә бездә эзлиләр, һәр адымыңны күзәтәләр. Бу ваклык, тупаслык, кешенең дәрәҗәсен кимсетү, культурасызлык. Шуннан соң Яңгура Гөлшәһидәдән култыкларга рөхсәт сорады. Бу вакытта трамвай тукталышы шактый ерак калган иде инде. Ак чәчәкләр. Тугызынчы бүлек. Бу көннәрдә Гөлшәһидәнең күңеле шактый күтәренке иде. Аның фәнни докладын профессор да, коллегалары да бик яраттылар. Матбугатта игълан итәргә кирәк дип әйтүчеләр дә булды. Әллә кайдан гына ишетеп, Фазылҗан Яңгурада телефоннан тәбрикләде. Маһирә ханым терелеп эшкә чыккач, Гөлшәһидә үзенең бөтен вакытын имтиханнарга әзерләнүгә бирде. Авырулар янына йөрми башлады. Ләкин ул аларга бик нык ияләшкән иде. Ансат кына оныталмады. Бер көнне коридор буйлап ашыгып узып барышлый, ул Балашовны очратты. Аякка басуы белән чын күңеленнән котлады. Николай Максимович исә бөтенләй сәламәтләнгән. Шушы көннәрдә өенә кайтып китә икән. Зинуровка да торып утырырга рөхсәт иткәннәр. Безне оныттыгыз, диде Андрей Андреевич. Ул озын буйлы, киң җилкәле мәһабәт кеше икән. Гөлшәһидә моңарчы аны гел ятып яки утырып торган килеш кенә күреп килде бит. Гөлшәһидә җай чыгу белән үк Сахалинга керергә вәгъдә бирде. Ләкин бер көнне кичкырын палатага килеп кергәч аптырап калды. Сәламенә теләр-теләмәс кенә җавап кайтардылар. Берсе дә элекке кебек күзләренә карамады. Хәтта артист булып артистның да авызыннан бер җылы сүз чыкмады. Узак керми торганга хәтерләре калган ахырсы дип уйлады Гөлшәһидә. Имтиханнарга бик нык әзерләнгәнлеген әйтеп карады. Анысына да игътибар итүче булмады. Миңа нинди үпкәгез бар? Дип сорады шуннан соң Гөлшәһидә кызарып. Әллә начар дәваладыммы? Игътибарсыз булдыммы? Шушы ачыктан-ачык соравына да туры җавап ала алмагач, Гөлшәһидә бик күңелсезләнеп палатадан чыгып китте. Хәтере калды, җәберсенде. Ул бит укулары белән дә исәпләшмичә алар өчен күпме тырышты, күпме борчылды. Коридорда Диләфрүз очрады.
Гөлшәһидә аны култыклап бер читкәрәк алып китте дә: «Сахалинга ни булган? Нигә миңа үпкәләгәннәр?» – дип сорады. «Белмим, Гөлшәһидә апа, белмим», – диде Диләфрүз, үзе ни өчендер керфекләрен түбән төшерде. Гөлшәһидә шунда ук аның нидер белүен, ләкин әйтергә теләмәвен сизеп алды. Мөгаен, театр өчен үпкәләгәндер. Әлбәттә, Гөлшәһидә аны ташлап китмәскә, бергә баргач, бергә булырга, бергә кайтырга тиеш иде. Ихтимал, Диләфрүз аңардан бер киңәш тә көткәндер. Андый чакта кеше ярдәмгә мохтаҗ була бит. Гөлшәһидә үзенең бу гамьсезлеге өчен хәзер үкенә иде. Хәер, үткәнне кайтарып алып булмый. Бәлки, менә хәзер Диләфрүз белән ипләп сөйләшергә кирәктер. Әмма Диләфрүз юкка чыкты инде. Гөлшәһидә Асияне күрергә булды. Бу үткен кыз больница хәлләрен белми булмас. Палатада Галина Петровна гына утыра иде. Башка авырулар каядыр чыгып киткән. Гөлшәһидә аның янына кереп хәлләрен сорашты. «Күңелем өйдә инде минем хәзер, Гөлшәһидә Бәдриевна», – диде Галина Петровна сөенеп. «Барыгызга да рәхмәт инде. Үлгән җиремнән терелттегез. Элегрәк өем турында уйламый идем. Балаларымны гына кызгана идем. Күрәсең, терелүем галәмәтедер. Өй мәшәкатьләре истән чыкмый башлады». Ул елмаеп куйды. Хәзер аның елмаюы элеккечә кызганыч түгел иде. Яшәү бит ул мәшәкать тарту. Тормыш бердә мәшәкатьсез генә булса, яшәүе дә кызык булмас иде. Галина Петровнаның тавышы да ярый сынығып килә. Элек 2-3 авыз сүздән соң тынып бетә торган кеше хәзер әнә нихәтле сөйләшә ала инде. Иң башына сөлгесен аскан Асия күренде. Ваннада булган икән. Йөзе алсу, чәче юеш. «Ни хәлләрең бар, Асия?» – дип сорады Гөлшәһидә. Асия җавап урынына башын һинд биючесе шикелле як-якка йөртеп, күзләрен шаян уйнатып алды. Без сезне, Гөлшәһидә апа, күренмәгәч, кайтып киткәнсез дип уйлаган идек. Тиздән кайтам инде, Асия. Мин монда сезнең аркада кай берәүләр белән сүзгә килеп беттем. Минем аркада? Дип гаҗәпләнде Гөлшәһидә. Әйе, Клавдия Сергеевна сезне кем беләндер театрга барган өчен чәйни. Аның өчен генә кешегә кара ягарга. Театрга кем йөрми? Үзе бузык булмаган кеше бүтәннәр турында бузык уйлый алмый, дидем мин аңа. Эй, ачуланды. Монда аңа каз дип кушамат тапканнар. Казның йөрәге кечкенә, бавыры зур, шуңа күрә ул һәр вакыт асылдый. Асия борынын мәзәк кенә җыерып алды. Әйдә, телләре кычытса сөйләсеннәр, Асия. Аңа карап кына хур булмабыз әле, диде Гөлшәһидә сер бирмичә. Врачлык такты аны больница бинасында икенче бер врач турында яманлап сөйләүдән тыя иде. Шуңа күрә Гөлшәһидә күңелендә Клавдия Сергеевнага чиксез ачу ташыса да, авыру белән бу турыда сөйләшмәде. Хәзер ул Сахалиндагы авыруларның ни өчен кырын карауларын төшенде. Төшенде, ләкин күңеле тынычлану урынына катырак борчыла башлады. Күңелсезләнеп өенә кайтып барган чагында Гөлшәһидә Тукай һәйкәле куелган бакчада Фатихәттәй белән Гөлчәчәкне күрде. Гөлчәчәк кулына бәләкәй көрәк тотып кар белән уйный иде. Гөлшәһидә исәнләшеп Фатихәттәй янына утырды. «Оныттың, Гөлшәһидәм, оныттың безне», – диде Фатихәттәй шелтәләп тә, зарланып та. «Бу ни хәл бу? Кайда югалдың? Ник бердә кереп чыкмыйсың?» «Эштә уку, Фатихәттәй». «Эй, сезнең шул булыр инде», – диде Фатихәттәй кулын селтәп. «Тәүлек буе укымыйсыңдыр әле. Теләгәндә вакыт тапмыйммы соң? Теләмисеңдер». «Я инде алай димә, Фатихәттәй», – диде Гөлшәһидә уңайсызланып. «Мәдинә апаның хәле ничек?» «Бер көе генә. Алга да бармый, артка да китми. Менә Мансур өчен бик борчылабыз әле». Гөлшәһидә куркып китте. Ни булган Мансурга? Эшендә бер күңелсезлекме? Фатихәттәй ачуланып, иреннәрен бөрештереп алды. «Эш тә эш. Кеше эш белән генә яшимени? Сиңа да, Гөлшәһидәкәем, карап торам да, хәйран тамаша калам. Яратышуыгыз кече яшьтән булды. Гомерегез сак белән сукныкы кебек заяга үтә». Фатихәттәй шәл астыннан чыккан чал чәчен ике кулы белән ачуланып эчкә яшерде. «Шул Мансурны кемнәргә бирергә булдың инде? Ярый, яшьлек белән ул да зур хата ясады, син дә...»
Инде дә акылга утырырга вакыт лабаса. Карамасана ул кыш баласына ала күз белән. Күзең сукырайыр, диде кинәт Фатихәттәй, Гөлшәһидәнең Гөлчәчәккә кырын карап торуын күреп. Аның гаебе юк. Арагызга кара гарәп булып кермәс. Исән булсам, мин ул ятимәмне бер кем кулына да бирмим. Үзем карыйм. Менә Мансурны балдыскайдан сакларга кулымнан килми. Шуңа үз-үземне тиргәп утырам әле. Гөлшәһидәнең күз алдына театр, аксыл сары чәчен ирләрчә кыска итеп кистергән, җете кызыл иренле, үтә тар күлмәкле Илһамия килеп басты. Иртә кич телефон, борылырга өлгермисең, үзе килеп җитә. Оят та юк, әдәп тә юк. Сагыз кебек сылана. Элек чәче кыңгырт иде. Хәзер карчыкларныкы төсле аксыл сарыга буяткан. Бер көнне ишектән килеп керүе булды, өебезне яманларга тотынды. Имеш, старомодный. Мин булсам ди, бу иске мыскыны комиссионныйга илтеп ташлар идем дә, современный мебельләр алыр идем ди. Монда менә таршил, тегендә тахта. Үләрсең билләһи кылынышыннан. Тумаган тайның билен сындыра. Мине 40 ел торган җылы пычмагымнан бөтенләй куарга исәбе бар нәгаләтнең. Янәсе картайганмын. Гөлчәчәкне интернатка бирергә була ди. Таш бәбәк. Гөлшәһидәнең күлмәгенә әйтерсең ут капты. Әмма тыштан бер ни сиздермәскә тырышты. Бер-берләренә ашасалар... Мансур үзе ни дисең? Эй, ул Мансурны! Ташаяк ярминкәсе диванасы шикелле ул хәзер. Беребез белән дә рәтләп сөйләшми. Аның белән? Нәрсә аның белән? Син, Гөлшәһидәкәем, ачулансаң ачулан, мин сезнең ишеләр шикелле такыт-макыт белмим. Нечкәләп торырга өйрәтмәделәр. Турысын ярам да салам. Һәм ул кул сырты белән тез башына сугып алды. Син авыз ачып утырма әле. Мин менә иске заманда булсам да, ярымны ятка бирмәс өчен әллә нәрсәләр эшләдем. Әткәй мәрхүм ябышып чыгарга ниятем барлыгын белгәч, дилбегәне 4кә бөкләп ишек алдының бер башыннан икенче башына йөгертә-йөгертә кыйнады. Тәнем кара күмер булды. Аннары Казанда бер көн тотмый минзәләгә улактырды. Әгәр ата-ана сүзен санламасаң, муеныңны балта белән чабып үзәм диде. Аның куркытуына да карамадым. Урманга качтым. Ә синең юлыңда нинди киртә-миртә бар? Үзең дә ике күзең. Гөлшәһидә башын иде. Кинәт әнчек өргән, бала кычкырып җибәргән тавыш ишетелде. Караса, җылбыр әнчек ыргылып Гөлчәчәк өстенә ташланмакчы була. Гөлшәһидә күз ачып йомганчы эт белән бала арасына барып басты. Баланы кочагына алып, этне куып җибәрде. Баланы тынычландыргач, Гөлшәһидә яңадан Фатихәттәй янына килеп утырды. Әбүзәр белән Мәдинә интеллигентлар. Аларга алай әйтсәң дә, булай әйтсәң дә тактиш түгел. Минем үземнең тактиш бар. Акны ак, караны кара дим. Илмирыңны күрмәдем дим Мансурга. Авыр туфрагы җиңел булсын. Аның турында авыз күтәреп сүз әйтмим. Әмма балдыскай базар көнне 2 тиен тормый дим. Күземә карап тик тора, сүз әйтми. Кем? Мансур билгеле. Тыңламыйсыңмы әллә? Инде сиңа да әйтәсе сүзем бар, Гөлшәһидә. Бүтән әйтүшең юк синең. Мин әниең урынына калган кешедәй. Хәзерге яшьләргә театрга йөрмә дип әйтеп булмый. Йөр. Тик кем белән барасыңны бел. Хатынлы ирләр белән йөрү килешми. Минем андый ирләр белән йөргәнем юк, Фатихәттәй. Я инде алдашып утырма ичмасам. Бу Казан кемнең кем белән кая барганын бик тиз белә. Синең кебекләрне җаным бигрәк тә күздән ычкындырмыйлар. Синең Гөлшәһидәкәем матур булганың өчен генә дә башкаларныкыннан 77 артык дошманың, тагын 77 гайбәтчең бар. Синең ишеләрне алар инә күзеннән үткәрәләр. Гайбәтчеләргә исем китми әле, диде Гөлшәһидә, ә үзе бу хәбәргә шактый шүрләде. Җил исми, яфрак селкенми, Гөлшәһидә, дип дәвам итте Фатихәттәй. Акылың булса, гайбәтчегә азык бирмә. Фазылҗан синең янга бәлки эштә таныш булганга гына килеп утыргандыр да. Билгеле шулай, диде Гөлшәһидә бу сүзгә шатланып. Ул кадәресе шулайдыр да. Тик
Ресторан дигән җиргә нигә барырга кирәк булган сиңа? Яңгура хатыным Уфага китте дип йөри. Озын телләр башкача сөйлиләр. Тагын Гөлшәһидә бер үзе урам буйлап кайта. Әкрен генә күбәләк кар ява. Бер заман кар шундый куе төшәргә тотынды. Бөтен нәрсә, таш йортлар да, трамвай троллейбуслар да, хәтта 5-6 адымнан кешеләр дә күренмәс булды. Тәнкә карлар шундый эре ява, әйтерсең күктән әкрен генә тын гына ак чәчәкләр коела. Шул кар эченнән кайгылы Диләфрүз килеп чыкты. Кайдан болай, Дилә? Дип сорады Гөлшәһидә. Дилбәр апамны больницага салып кайтам. Авырып киттемени? Ашказанында язва дип уйлыйлар. Операция. Кайсы больницага салдыгыз? Мансур абыйлар больницасына. Ак чәчәкләр. Унынчы бүлек. Менә Гөлшәһидәнең кайтыр көннәре дә якынлашты. Тагын күп булса Казанда 4-5 көн торасы калды. Имтиханнарны да ул уңышлы бирә иде. Бу яктан аз гына да борчу юк. Сәләхлар, Клавдия Сергеевналар да тындылар. Күрәсең, Гөлшәһидә белән шаярырга ярамаганлыгын төшенделәр. Әлбәттә, аларның вакытлы чигенүләре дә бик мөмкин. Ләкин Гөлшәһидә алардан курыкмый. Ә менә яхшы кешеләр күңелендә юшкын калу ихтималы аны бик каты борчый иде. Шуңа күрә саубуллашу нияте белән Сахалинга кергәндә, аның күңеле тыныч түгел иде. Ярыла аның нинди теләк белән керүен аңласалар. Әгәр соңыннан ник кергәненә үкенергә туры килсә. Тышта болыт агыла иде. Кинәт палата эше яктырып китте. Менә әйттем бит, килер дидем бит, дип Николай Максимович аны аякка басып каршы алды. Һәм Гөлшәһидә барысын да аңлады. Монда аңа артык үпкәләмиләр инде. Гөлшәһидә кайтырга әзерләнүен әйтеп, елмая төшеп өстәде. Рәнҗеп калмагыз инде миңа. Начар якларым да күп булгандыр, диде. Авылга кайткач, чын артист белән чын язучыны, чын конструкторны күрдем дип сөйләрмен. Кнопкага гына басып торучы чын бюрократны күрдем дип әйтмәссезмени? Дип эләктереп алды Николай Максимович. Иптәш Ханзафаровның хәтере калуы мөмкин бит. Ханзафаров иртәгә өенә кайта икән. Гөлшәһидә аңа чын күңеленнән сәламәтлек теләде. Ханзафаровның моңа бик кәефе килде. Зиннуров исә мендәре астыннан яңа дәфтәрен чыгарды. Биредә укырга вакытыгыз булмаса, авылга кайткач укырсыз. Тик бер шарт, Гөлшәһидә ханым. Ни генә булса да безгә үпкәләмәгез. Әллә үпкәләтә торган сүзләрдә яздыгызмы? Дип елмайды Гөлшәһидә. Мин алайса, бүген сезнең белән саубуллашмыйм. Укып бетереп, дәфтәрегезне кайтарырга тырышырмын, Хәйдәр абый. Гөлшәһидә тулай торакка кайтып кергәндә, иптәшләре кинога җыеналар иде. Алар Гөлшәһидәне дә чакырдылар. Ләкин ул баш тартты һәм бер үзе калу белән үк укырга утырды. Алдан кызыктырып та куйгач, ничек түзәсең? Авырулар дөньясыннан дип исемләнгән иде бу дәфтәр. Мине ашыгыч ярдәм машинасы алып китте. Кая, нинди больницага, нинди урамнардан бардык, берсен дә белмәдем. Носилка белән караватка китереп салулары да төштә генә кебек. Караватка салгач, ни өчендер бик каты туңа башладым. Санитаркалар бер юлы 5-6 грелка китереп, аяк табаннарына, ян якларыма куйдылар. Кислород мендәреннән кислород иснәттеләр. Мин күземне ачканда, өстемә иелгән докторны күрдем. Бу Маһирә ханым иде. Аның электән дә таныш күзләре миңа бик якын иде. Мин аларда шәфкать нуры күрдем. Ничектер җиңелрәк сыман булып китте.
Мин өйдә үк хәлемнең өметсез икәнен сиздем. Больницага барып җитә алмам дип курыктым. Минем бөтен теләгем больницага гына барып җитү иде. Анда барып җитә алсам, котылам дип уйладым. Хәзер мин докторның шәфкать нуры белән тулы күзләрен күрәм. Димәк, мин инде сират күперен кичкәнмен. Әлбәттә, соңыннан мин сират күперенең яртысына да җитмәгәнлегемне аңладым. Ләкин беренче сәгатьләрдә мин шулай уйлавым белән үлемнең беренче һөҗүмен кире кайтардым бугай. Әбүзәр абзый минем караватым янына килгән саен, минем өметем тагын да арта иде. Мин аны иң каты авыртынган, буылган минутларда да таный идем. Ихтимал, мин аны хыялымда гына күргән чакларымда булгандыр. Чөнки ул миңа минем караватым яныннан төнлә дә, көндез дә бер дә китмәде күк тоела иде. Вера Павловна белән Гөлшәһидә ханым минем караватым янына килгәндә дә мин бик куана идем. Ул чакта миңа исемнәре дә билгеле булмаган бу ике врач шулай ук миңа көч бирәләр иде. Әдиләфрүзнең миңа текәлгән нурлы күзләрен күргәндә, мин үземне төпсез диңгезгә баткан күк сизә идем. Әмма бу диңгез бер вакытта да куркытмый иде. Греклар авырту сәламәтлекнең сакчы эте диләр. Бу эт минем күкрәктә күп еллар өрде. Ләкин мин аның белән исәпләшмәдем. Докторларга вакытында күренмәдем. Һәм үземә үзем җәза алдым. Йөрәгемнең тамыры тыгылып, аяктан егылганчы йөри бирдем. Инде терелсәм, бары тик медикларга гына бурычлы икәнемне һич кайчан онытмам. Чөнки бу минем дөньяга икенче кабат тууым булачак. Мин Чеховның врач профессиясе батырлык, ул үз-үзеңне аямауны, күңелеңнең һәм уйларыңның саф булуын таләп итә дигән сүзләрен укыганым бар иде. Ләкин Чехов үзе врач булганга гына шулай матурлап язгандыр дип уйлый идем. Әмма бу сүзләр изге хакыйкать икән. Мин моны менә монда, больница түшәгендә үлем белән тартышканда аңладым. Әгәр врачларның берсе мин арыдым, минем вакытым юк дип, яки әллә кем түгел әле дип кыен чакта мине ташлап китеп барган булса, мин билгеле бу дөньядан күптән ычкынган булыр идем. 10 көннән соң сөрем әзрәк тарала, сулыш алулары бераз җиңеләя, күз аллары яктыра төште. Күкрәктәге яшеннәр йөрәккә кинәт китереп чәнчи торган утлы безләр шаярып туктадылар. Арка сөякләрен катырып күкрәккә басып торган 1000 путлы таш та читкәрәк шуды төсле. Шуннан соң мин кәгазь, карандаш соратып алдым. Мин фронтта булган кеше. Үлем минем тирәмдә байтак бөтерелде. Актыктан батыр булып кыланыр хәлем юк. Мин үлемнән курка идем. Ләкин анда, фронтта, ватанчылык хиссе, дошманнарга нәфрәт, ниһаять үлсәң нәрсә намына үлүеңне аңлау куркуны җиңәргә көч бирә иде. Аннары анда үзең дә үз гомереңне саклап калыр өчен ни дәрәҗәдәдер тырыша ала идең. Биредә, больницада бөтенләй башкача. Инфаркт мине көтмәгәндә, уйламаганда, кайнар эш өстендә аяктан бәреп йыкты. Мин ширгә каршы торырга рухи яктан бөтенләй әзер түгел идем. Зиһен ап-ачык эшли. Ләкин сиңа кузгалырга да, селкенергә дә ярамый. Гомерең кыл өстендә торганын сизәсең. Һәр секунд саен актык сулышыңны алуың мөмкинлеген аңлыйсың. Әмма ни чара? Фронтта чакта безгә исән каласың килсә, дошманыңны чәнчелдер, алга бар дияләр иде. Биредә дошманны чәнчелдерергә дә, алга барырга да мөмкин түгел. Ят һәм көт. Сынаулар аша үтә-үтә кеше үз-үзен аңлый бара диләр. Минем нервларым әле шактый нык икән. Башкалар кебек артык борчылмыйм, көймим. Үз хәлемә чагыштырмача айнык, ачык карыйм. Онытылыр өчен булачак сюжетын уйлыйм. Геройларымны күз алдыма китереп, аларны төрле-төрле хәлләргә куеп мәшкиләм. Монысын врачлар тыя алмыйлар бит. Аннары бу эшкә дә саналмый. Гәрчә язучы өчен иң авыр эш булса да. Тумбочкабыз өстендә сулы шешәгә утыртылган алсу кызыл чәчәкләр тора иде. Аларны Балашовка китерделәр. Күз явын алырдай бу чәчәкләргә мин кайчак сәгатьләр буе карап ята идем. Алар һич тә шиңмәс күк тоела иде миңа. Ләкин бер көнне палатаны җыештыручы санитарка
ялгыш кына кагылган иде, чәчәк таҗлары коелды да төште. Шәрә сабаклары гына торып калды. Миңа яман су булып китте. Яфракчыкларны чиләккә сыпыра башлаган санитаркадан берничәсен сорап алдым һәм дәфтәрем битләре арасына салдым. Соңыннан, еллар үткәч, шул көннәрнең бер истәлеге калыр дип уйладым. Кеше дә шулай бит дип уйладым мин, фәлсәфәгә бирелеп. Яши дә, бер заман коела да бетә. Нишлисең? Табигать законы. Моңа каршы барып булмый. Әмма кеше исәннәргә нәрсә калдыра. Без еш кына барысы да исәннәргә кала дибез. Бу билгеле дөрес. Кабергә берәү дә бер нәрсә дә алып китми. Ләкин шул барысы да дигәндә синең шәхси өлешең булмавы яки бик аз булуы да мөмкин бит. Әгәр синнән бернигә ярамый торган шәрә сабак кына калса. Кайчандыр безнең палатада Сәйдәш яткан. Хәзер ул юк инде. Ләкин аның гаҗәеп музыкасы яши. Алай гына да түгел. Сәйдәш елдан-ел көчлерәк яңгырый. Аның даны үзе исән чактагыдан күп мәртәбә көчлерәк шаулый. Ул безнең күз алдыбызда үлемсезлеккә күчә бара. Шул ук палатада гомер юллары очланган бүтән иҗат кешеләрендә беләм мин. Бу яктан безнең палата тарихи дисәң дә ярый. Яманлап әйтүем түгел. Каберләренә таш атырга теләмим, моннан да әшәкрәк эш дөньяда юк. Ләкин хакыйкате шул. Аларның исемнәрен дә, әсәрләрен дә бүген бик аз кешеләр генә хәтерли инде. Заманында алар Сәйдәштән бигрәк шаулаганнар иде. Мәйдан да тотканнар иде. Үлгәч, исемегез, әсәрләрегез халык күңелендә мәңге калыр дип каберләре өстендә ричләр сөйләгәннәр иде. Ләкин берничә елдан соң ук алар онытыла башлады. Ихтыярсыздан сорау туа. Ни өчен аларның әсәрләре кыска гомерле булды? Ни өчен аларның даннары тормыш бизмәненә салгач бик аз тартты? Мәскәү янындагы сугышларда һәлак булган солдатларның кабер ташларында шундый сүзләр укыганым бар. Живущие вам бесконечно благодарны. Гаҗәп зур, гаҗәп тирән хөрмәт. Ләкин кеше каберенә кеше керми. Ул сүзләр аларга карата әйтелгән. Ә безгә карата әйтеләсе сүзләрне тарих әле язарга әзерләнә генә. Без әле исән. Тарихның безнең турыда ничегрәк язуы безнең үзебезгә дә бәйле әле. Ни өчен мин буларны язам соң? Мөгаен, романымда сәнгать кешеләрен күрсәтмичә булдыра алмамдыр. Мин бу юлы да бик бәхетле булып чыктым әле. Бирәм дигән кылына, китереп куяр юлына дигән шикелле, тормыш минем яныма Николай Максимовичны китереп салды. Ул минем өчен Әбүзәр абзый кебек чиксез кадерле табыш. Кичләребез безнең төрле әңгәмә белән үтә, ниләр турында гына сөйләмибез. Әгәр безнең монда сөйләгән сүзләребезне магнитофонга язып алсалар, ишек төбендә үлем бабай басып торган палатада сөйләнгән сүзләр дип берәү дә әйтмәс иде. Әле тормышны дөрес күрсәтмәүдә гаепләрләр иде. Без иң гади көн күреш мәсьәләләреннән алып, бөтен дөнья күләмендәге проблемаларга кадәр барып җитәбез. Америкасы да, Европасы да, Азиясы да, Африкасы да читтә калмый. Тагын шунысы кызык. Без берсенә дә битараф түгел. Барысы да безгә кагыла. Я борчып, я куандыра. Мондый әңгәмәләр сестра килеп, йокларга вакыт дип утны сүндереп киткәнчә кадәр дәвам итә. Бүген Николай Максимович шәһәрне яшелләндерү турында сөйли. Борчылып, дулкынланып сөйли. Әйтерсең, шәһәр советы сессиясендә чыгыш ясый. Шуннан сүз әкренләп футболга күчә. Чит илдә безнең сборный 1-2 исәбе белән оттырган. Эй, гәрләнәбез, эй, ачынабыз. Үзебез сикереп торып туп тибәргә җитешәбез. Аннары сүз авиациягә, тавыштан тиз очучы самолетларга, ракеталарга сикерә. Бу өлкәдә безнең үз авторитетыбыз бар. Андрюша, булар әкият кенә түгелме? Минем артист башыма бердә сыймый дип Николай Максимович уйытқы сала. Балашов буларның барысының да дөрес икәнен раслап, киләчәктә тагын әллә нәрсәләр буласын әйтә. Егетләр, мин Калуга малае.
Циолковский укытты мине, дип әйтеп сала шунда артист. Ләкин карт миңа бер генә тапкырда 2дән артыкны куймады. Синнән, Николашка, математик чыкмый ди торган иде. Артист авызлыкны бер тешләп алса, сөйләүдән тиз генә туктар димәгез. Балашовның ком дачысыннан 1001 тапкыр көлеп ала да, шулай да мин, егетләр, нәрсә белән дә булса мавыккан кешеләрне яратам, дип сөйләп китә. Минем бер танышым бар. Бер вакытны бу юклы-барлы акчасына автомобиль сатып алды. Машина аңа пычагыма да кирәкми. Иртә белән хатынын базарга алып бара. Базар бездән җәяү барганда да 5-10 минутлык юл. Хатыны базарда әйбер алып йөргәндә, бу сәгатьләр буе машинасын каравыллап тора. Базардан кайткач, кичкә кадәр машинасын чистарта. Төнлә машинасын урлап китмәсеннәр дип, сарай ишегенә әллә нинди хикмәтле йозаклар элә, сигналлар үткәрә. Больницага керер алдыннан бу миңа тагын килгән. Иптәш депутат ди. Миңа шәһәр советыннан участок алып бирергә булыш ди. Йорт салам ди. Квартирасы менә дигән, үзе янә йорт салмакчы була. Нигә мин әйтәм сиңа йорт, квартирантлар кертеп акча кайрыргамы? Юк ди, мин эшсез тора алмыйм, мин көн сайын нидер эшләргә тиешмен ди. Бер караганда, кирәксез эш белән шөгыльләнү мәгънәсезлектә кебек. Әмма тик ятканчы тун итәгең уатыр, язган булса, язын алача ыштан булыр ди татар. Шуңа күрә берни эшләмичә тик ятып сөрсүгә караганда, мәгънәсез эштә яхшырак. Кеше беләсезме кайчан үлә? Дип кинәт сорады артист бездән. Һәм үзе үк җавап та бирде. Хезмәттән, яшәүдән кызык тапмый башласа үлә ул. Бу беләсегез килсә бик хәтәр үлем. Ташка үлчим үлем, кара үлем белән бер ул. Ходай күрсәтмәсен. Чөнки аның 20дә дә, 40та да, 60та да үгез кебек таза кешегә дә килүе мөмкин. Больница койкасында да чертежлар сызгалап яткан Андрюша нишләп үлсен ди? Үләргә аның вакыты да юк. Ачык ишектән Диләфрүзнең җил-җил йөрүе күренә. Ул дежуркасына бер генә минутка кереп чыга да, пыяла шкафтан яки холодильниктан нидер алып, тагын кайсыдыр авыру янына китеп бара. Ул шундый кызу йөри. Аның ак калфагы, әйтерсең, ак яшен кебек безнең ишек турысыннан сызылып үтеп китә. Көне буе шулай аяк өстендә бит ул. Ничек табаннары янмый икән? Кайчак тынгысыз Николай Максимович аны дәшеп алып, үз янына чакырып китерә дә, кирәккә дә, кирәксезгә дә берәр шаян сүз әйтә, кызарта. Мондый минутларда Диләфрүз ничектер аеруча сөйкемле булып китә. Уяла, кызара белми торган кызмыни ул. Ләкин мине аеруча сокландырганы Диләфрүзнең холкы. Ул бер вакытта да авыруларга ачуланмый, каш җыермый, кырын карамый. Бик бәхетле ирнең хатыны булыр ул. Ләкин кайчакта мин аның йөзендә ниндидер яшерен сагыш, газаплану күрәм. Нурлы күзләрендә дә йөрәкне әллә нишләтә торган моң тибрәнә шикелле. Ихтимал, аның гыйшык тотып йөргән чагыдыр дип юрыйм мин моны. Диләфрүзнең гадәте шундый. Палатага килеп кергәч, ул бер мәл барыбызга да бердәй итеп ишек төбеннән карап тора. Күзләрендә шәфкать нуры, башын чак кына кыңгыр салган, гәүдәсе сылу һәм җиңел, аяклары куеп куйган шикелле. Буяу заты тимәгән, әмма пешкән җиләк төсле иреннәре аеруча нәфис. Аның иреннәренең нәфислеге турында Николай Максимович Леонардо да Винчи Мона Лизасының елмаюы турында сәнгать белгечләре сөйләгәннән ким сөйләми. Шулай да мин үзем күбрәк Диләфрүзнең күзләрен яратам. Мин аның сурәте турында кайчак булайрак уйлыйм. Менә бер бик мәшһүр художник Диләфрүзнең рәсемен ясарга керешкән имеш. Ул бик тырышып, чын камиллек белән аның иреннәрен, ияген ясаган. Аннары әллә ашыккангамы, әллә каралама дип кенәме? Борын, каш, яңак тирәләрен киртәсенә керердәй итеп кенә ясап куйган. Аның бер унлап кешенең күзенә салырлык нуры булган. Тагы ниндидер сәбәп аркасында ул тоткан да шул 10 кешенең күзенә җитәрлек нурны бер Диләфрүзнең күзләренә салган. Шуңа күрә Диләфрүз озын керфекләрен сирпеп бер караса, палата эшләре яктырып киткәндәй була. Аның күзләре
башларны әйләндерә торган тирән коедагы йолдызны хәтерләтә. Миңа калса, ул күзләрдә бер юлы берничә төрле хис чагыла. Сагыш та, шатлык та, курку да, ышану да һәм тагын әллә нәрсәләр. Кайчак мин шушы әллә нәрсәләрне белергә тырышам. Ихтимал, Диләфрүзне башка шартларда ешрак очратсам, мин ул серне дә ачар идем. Ләкин гел бер шартларда булгач, андый тирән серләрне ачу миңа кыен. Ләкин кайчанда булса бер ачарга кирәк булыр. Шунсыз мин аның образын бер вакытта да тулы итеп бирә алмам. Диләфрүз кичке мединститутта укыганга көндез генә эшли. Башка палата сестралары алмашлап эшлиләр. Бер көн эшлиләр дә, аннары 2-3 тәүлек бөтенләй күренмиләр. Алардан иң истә калганнары кара бөрлегән төсле кап-кара күзле, бик яшь, бик бер катлы Лена, Саратау бикәсе дигән кушаматлы сары чәчле таза беләкле көләч Люся, аз сүзле, кырысрак табигатьле Татьяна Аркадьевна. Ул фронтовичка. Без аның белән фронтта бер тирәдәрәк хезмәт иткәнбез. Бер тапкыр безнең сугышчылар чигенә башлагач, Татьяна аларны туктатып, атакага алып барган дип ишеттем. Әмма үзе бу турыда бер дә сөйләмәде. Оныттым инде, диде ул, мин сорагач. Аның каравы, врачларның кушканын Татьяна Аркадьевнадан да төгәл үтәүче бүтән сестра бар иде микән. Люся бөтенләй башка. Башыңнан да сыйпар, елмайыр да, җырлап та җибәрер. Ул Саратовта туган. Сугыш елларында әнисе белән Татарстанга эвакуация белән килгәннәр. Котлы-Бөкәш дигән авылда торганнар. Ул чакта Люсяга 4 яшь булган. Ул татарча сөйләшергә, җырларга өйрәнгән. Хәзер дә кемнең булса башыннан сыйпап, малай матур, күлмәк кыска, корсак зур дип такмаклап куя. Яки берәрсенең колагына иелеп, әкрен генә алма пешкән, өзелеп төшкән дип җырлап җибәрә. Николай Максимович кочаклый башласа, Люся кулына урындык ала да, аның аякларын алга каратып, якын килмә, сөзәм ди. Сестралардан тагын Әния исемле бер татар кызы бар. Ул хатын-кызлар бүлегендә эшли. Безнең бүлеккә каты авыру янында дежур итәргә кирәк чакта гына килә. Миңа аның исеме бик ошый. Хылкына куйган да каплаган инде. Әни шикелле ягымлы һәм шәфкатьле. Тазарак гәүдәле, калку күкрәкле, аз гына калынрак иренле бу кызга бүтән бер исемдә ятмас иде шикелле. Ул баш очында утырганда иң көйсез авыруларда ыңгырашмыйлар. Минем бу язмаларым төрле вакытта, кәефем төрле чакта языла. Ни хәтлегенә бирешмәскә, күрсәтмәскә, сиздермәскә тырышсак та, без барыннан да элек авыру кеше. Шунлыктан хәлебез көзге көн кебек. Бер аяза, бер болытлый. Аязса, көләбез, сөйләшәбез, бер-беребезне шаяртабыз. Болытласа, стенага карап эндәшми ятабыз. Йөрәк турысы кыза, йөрәк гүя урынын тарсына, кузгала, тынычсызланып боргаланырга маташа. Миңа калса, минем йөрәгем йомшак ит кисәге түгел, ә буынтыклы каты йодрык. Кузгалган чакларында мин аның сөякчел буын башларын бик ачык сизәм. Алар күкрәкне бик каты авырттыралар. Ләкин эндәшмим. Түзәм. Ә Николай Максимович төнге тынлыкка чумган больницаның иң ерак почмакларына да ишетелерлек итеп «Ох-о!» дип кычкырып көрсенеп куя да үз алдына сөйләнә башлый. Йөрәк сызлый, пульс тибә дә туктый. 1, 2, 3 дип бер кулы белән икенчесен тотып тамыр тибешен кычкырып саный. 4, 5 туктады, югалды. Тагын тибә, 6, 7, 8 туктады. Валлахи туктады. Николай Максимович, җитте инде. Андрюша, син йокламыйсыңмы? Минем башыма шундый уй килде әле хәзер генә. Ди артист тыңлаучы табылуга шатланып. Менә булсын иде янымда карчыгым. Иркәләр идем мин аны бер туйганчы. Аннары бакчага алып чыгып, кара карлыган вареньесы белән чәй эчертер идем. Югыйсә, тормыш тройкадай җилдереп үтеп китте.
Сәхнәдә хәтсез кеше хатыннарын иркәләдем, назладым, алларына тезләндем. Үз хатыныма бер җылы сүз әйтергә вакыт таба алмадым. Эш пуша, Андрюша. Нишләргә инде? Әллә концерт бирергә микән? Эй, Люсенька, керәлә безнең янга, дип ул узып барган сестраны чакырып ала. Кыз кергәч, аңа карап: Люсенька, Вопле березонька стоялыны җырлый беләсеңме? Әйдә икәү җырлыйбыз, ди һәм шунда ук җырлап та җибәрә. Сестра курыккандай тирә-ягына каранып ала, бармагын иреннәренә куя һәм пышылдап кына: Николай Максимович, нишләвегез бу? Ди. Ауруларны уятасыз ич. Артист җырын ярты юлда бүлеп, шулай ук әкрен тавыш белән: Эх, Люсенька, кадерлем, дип көрсенә. Эш пыша бит. Синең киң кырлы ал ленталы эшләпәң бармы? Ак күлмәккә ал ленталы эшләпә бик килешә. Икәү урманга барып, ак каен төбенә утырыр идек. Мин сиңа җырлар идем. Николай Максимович, сезгә бүген 2 доза магнезия, ди сестра палатадан чыгышлый. Артист озак кына эндәшми ята. Шулай да уколлары, магнезияләре булса да, тормыш яхшы, Андрюша, ди. Клизмасы булса дамы? Дип чәнчеп сорыйм мин. Син әле дөньяда бармы ни, Хәйдәр? Тавышың тының чыкмагач, әллә ычкындыңмы дип уйлаган идем, ди артист шунда ук. Баштарак атаклы артистның сүзләрен тыңлау бик күңелле иде, әлбәттә. Без хәтта үзебез аның нидә булса сөйләвен үтенә идек. Ләкин гелән-гелән ак күмәч белән майлы ботка да туйдыра дигәндәй, тора-бара Николай Максимовичның такылдаулары безне туйдыра башлады. Бүген иртәдән бирле авыртынам. Палатада суларга һава калмаган кебек. Николай Максимович беренче гильдия купецы Барановның тулы каберстанында зират ителгән сыңар кулы турында Ханзафаровка такылды. Минем һич тә тыңлыйсым килми. Ләкин кая качасың? Караватка кадаклангансың икән, ихтыярсыз тыңларга мәҗбүрсең. Ниндидер җанҗал вакытында әлеге купецның кулын сындырганнар. Докторлар аны кисеп ташлаган. Күзгә төтен җибәрергә яраткан купец абзагыз поплар чакыртып, тәреләр, херувимнар күтәртеп, шул сыңар кулын бөтен шәһәр буйлап алып барып махсус төрбәдә җирләткән ди. Миңа дисә, ник башын кистереп җирләттермәгән шунда? Николай Максимович инде каторжаннарны Себергә озатучы сакчылар башлыгы яшь офицерга ияреп, туган йортыннан качып киткән Пермь төрмәсе начальнигының кызы турында сөйли. Юлда офицер ул кызны кирәге беткәч ташлап калдырган. Кыз мәсхәрә булып, яңадан әтисе бусагасына кайткан һәм озакламыйча кайгысыннан үлгән. Аның кабере Пермь зиратында, ди Николай Максимович. Кабер өстендә авыр шуен плитә. Плитәгә йылан сүрәте төшерелгән һәм «Будь проклята, дочь моя» дип язып куелган ди. Җитте инде, Николай Максимович, дип кычкырасым килә минем. Ләкин картның хәтер калуы мөмкин. Бәлки аңа да бүген кыендыр. Бәлки ул да күңелен ялгыз калдырмас өчен һаман сөйли торгандыр. Тыш караңгы, палаталар күңелсез. Ниһаять, Николай Максимович сөйли арада ахрысы хырылдап йоклый башлады. Эй, рәхмәтле йокы! Табигатьнең иң татлы сые. Мин дә шулай йоклап китә алсам иде. Андрей Андреевич һаман үзенең расчетлары белән мәшгуль. Ул бердә күңелсезләнми. Ханзафаров гомумән бурсак кебек йоклый. Хәзер ул каядыр чыгып киткән. Әллә домино уйныйлар инде. Отып кайтса, бик хәтәр мактана. Оттырып кайтса, чырае мич себергән пумала кебек кап-кара була. Яткач та бик озак мышный. Мин түшәмгә карап ятам. Аннары мендәрем астыннан наушникларны алып киям. Радиода Гөлкәемне җырлыйлар. Моңлы, авыр көй. Юк бит, күңеллерәге монда да юк. Күзләрем әкренләп йомыла башлый. Мин бирешмәскә тырышам. Нигәдер куркам, күземне йомсам, яңадан ачмам кебек тоела. Ләкин күзләр йомыла, күпмедер вакыт үтә, мин сискәнеп уянам. Ни күрим? Ишегебез төбеннән кара җәймә бөркәнгән кешеләр узалар. Кайчандыр монда
Исмәгыйль атлы бер авыру шулай йөргән диләр. Саташам ахрысы. Мин аермачык ишетәм. Кемдер ыңгыраша. Сузып ыңгыраша. Кем икән? Мөгаен, үзем ыңгырашамдыр дип уйлыйм. Әмма соңыннан беләм, бу коридорның аргы башында үләргә ятучы хатын ыңгырашкан икән. Көндез кәефем бераз арулана, әмма бөтен гәүдәм хәлсез. Яза торган карандашым кулымнан төшеп китә. Ишек ачык чакларда коридор тәрәзәсеннән урам аръягындагы йорт һәм аның түбәсендәге сыерчык оясы күренә. Көндезге якта озын кылга очындагы бу оя күзгә артык ташланмый. Мин аның барлыгын да онытам. Әмма кич, кояш офыкка төшкәндә, ул алсу нурга манчыла. Мин аны нәрсәләргә генә охшатмыйм. Бер караганда, ул миңа диңгез уртасындагы гаҗәеп бер кыя сыман тоела. Икенче караганда, эссе ком чүлләрендәге таш әбине искә төшерә, яки ниндидер борынгы гүзәл биналарның бер хәрабә калдыгын хәтерләтә. Мин ул сыерчык оясына түбәннән карыйм. Зәңгәр бушлыкта фәкать шул бер сыерчык оясы гына асылынып тора. Озаграк карап яткач, күз арый да нечкә кылга күренми башлый. Кичке кояшның үзгәрүчән кызгылт яктысында һава диңгезендә шул оягына хыялымны уйната. Тора-бара бу сыерчык оясы һавада эрегәндәй була, югала. Кояш нәкъ безнең коридор тәрәзәсенә карый башлый. Шул чак минем өчен әйтеп бетергесез газаплы минутлар башлана. Мин башымны кая яшерергә белмим. Тәрәзә пыяласы шундый көчле ялтырый. Күзләрем атылып чыгарга җитешә. Мием кайный башлый. Мин сестраларга, санитаркаларга, узып баручыларга ишекне ябып йөргез дип үтенәм. Ләкин үч иткән кебек, берсе япса, икенчесе ачып китә. Бу газап 4-5 минут дәвам итә. Аннары кояш тәрәзәдән читкә шуа. Көн тиз үтә. Врачлар, сестралар, аш. Төн. Йоклый алмаган кешегә очсыз-кырыйсыз газап ул. Кайчак вакыт гүя агуыннан туктаган да мәңгелек төн урнашкан күк тоела. Бөтен яктан сызлану, ыңгырашу, хырылдау, саташу тавышлары ишетелә. Аннары төн тынлыгын ярып, кайдадыр кемдер үзәк өзгеч тавыш белән кычкырып җибәрә. Йокламаучыларның күңелләренә шом салган бу тавыш тынарга өлгерми, тагын кемнеңдер илерүе ишетелә. Тышта буран улый. Тәрәзәне зырылдата, аш песи баласы кебек җил елый. Мин әле йоклап китәм, әле ниндидер дөбер шатыр иткән тавышларга уянам. Палатада ярым караңгы. Николай Максимович тумбочкасында гына ут яна. Ул китап укый. Ләкин бераз укый да, китабын читкә куеп, төнге тавышларны тыңлап тора. Аннары кулы белән йөрәген капшый. Мондый җилле давыллы төннәрдә йөрәк авырулы кешеләргә бик кыен. Бер тапкыр уянып китсәм, палатада кемнәрдер чыш-пыш сөйләшәләр. Күземне ачып карасам, Николай Максимович янында карт санитарка Нюра түти утыра. Кыяфәтенең кырыслыгына ишарә ясап тормы, Николай Максимович аңа гел богомолка дип дәшә. Николай Максимович аңа Пушкинның суга баткан кешесен укый. Карт санитарка исе китеп тыңлап утыра. Ихтимал, бу аның Пушкинны беренче ишетүедер. В ночь погода зашумела, взволновалась река. Уж лучина догорала в дымной хате мужика. Күптән булган хәл икән бу. Мин бала чакта чыра яндыралар иде, ди Нюра түти. Николай Максимович укуын дәвам иттерә. Мин тыңлый-тыңлый йокыга киткәнмен. Белмим, күпме йоклаганмындыр. Кабат күземне ачсам, Нюра түти әле һаман Николай Максимович янында утыра. Ләкин китап укымыйлар инде. Ничек торасың соң, Нюра? Тормышларың бик читен түгелме? Дип сорый Николай Максимович. Торам әле бер кие, очынышка ялгап барам. Ә минем күршем менә бик иркен яши. Кибеттә эшлим әллә? Урлыймы? Юк, урламый да, кибеттә дә эшләми. Минем кебек карт санитарка ул. Анатомичкада эшли. Мәетләр арасында байып буламыни? Байып булмаса да, төшемле урын ул, Николай Максимович. Көн сайын мәет булып тора, якыннары буш итмиләр. Соңгы тапкыр уянуымда таң беленә башлаган иде инде. Нюра түти китеп барган.
Николай Максимович йоклый, буран да тынган. Николай Максимовичның төне буе санитарканы яныннан җибәрмичә сөйләтеп тотуының серен соңыннан гына төшендем. Ул төнне аның хәле авыр булган. Ул ялгыз калудан курыккан икән. Бүген Николай Максимовичның хәле әйбәтрәк иде. Кич җитүгә, ул урындыкка атланып утырды да, ике кулын урындык башына салып, «Күп яттым мин больницаларда», дип чираттагы монологын башлап җибәрде. Газапларны да, көлке хәлләрне дә күп күрдем. Ләкин бер тапкыр, валлаһи дип әйтәм, мөгъҗизага тап булдым. Менә безнең Ханзафаров кебегрәк бер тәкъва абзый әҗәлен көтеп ята иде. Менә үлә, әнә үлә дип торабыз. Бер вакыт аның янына безнең Диләфрүз кебек яшь кенә бер сестра килде. Күрәсең, кызның изүендә бер төймәсе каптырылмаган булган. «Һай, түшкәйләрең!» дип пышылдады авыру. Һәм кулын суза башлаган иде. Җаны чыкты. Николай Максимович тагын шундыйрак ярым анекдотка охшашлы бер эпизод сөйләп ташлады. Бары тик шуннан соң гына безнең әкрен уйлаучы Ханзафаров кинәт кычкырып көлеп җибәрде. «Не, Николай Максимович! Әҗәл минутында, не, түшкә сузылырга шул хәтле нәкәс булмаса!» Ханзафаров ничектер җан рәхәте белән көлә иде. «Менә илсен әле синең алдыңа изү төймәсе шишелгән яшь кенә бер кызый. Син дә иманыңны онытыр идең әле, дус!» «Юк, мин хатын кыз белән шаярмыйм. Ул артистлар гына елга 2 хатын алмаштыралар». Ханзафаров бу сүзләрне ничектер турсаеп әйтте. Җан рәхәте белән көлгәннән соң ул миңа калса башкачарак сүзләр әйтергә тиеш иде шикелле. Ә синең кебекләр секретарьлары белән эшне кабинетта гына бетерәләр. Әйт, дөрес түгелме? Дип артист тагын да катырак чәнчеп алды. Мин Ханзафаровның йөзен күрә алмыйм. Ул минем аяк очымдагы караватта ята. Ләкин аның мышнавы миңа да ишетелә. Ул нигәдер каршы бер сүз дә әйтмәде. Николай Максимович та артык шаяртмады. Мин хәтта Ханзафаровны кызганып куйдым. Артыграк рәнҗетте ахрысы артистаны. Коридорның аргы башында телефон шалтыравы ишетелде. Кемдер трубканы алып, «Больница тыңлый», диде. Николай Максимович теле белән генә түгел, кулы белән дә шаярта иде. Аңа мәсәлән берәр сестраны яки врачны кычып алып үбү берни дә тормый. Тегеләре дә моңа ачуланмыйлар, көләләр генә. Тик гегә генә кагылмый ул. Бер көнне шул турыда сүз булгач, безнең Ханзафаров гадәтенчә соңга калып, «Чөнки син аңардан шүрлисең», дип артистны куркаклыкта гаепләп ташлады. Артист шактый озак эндәшми ятты. Аннары Ханзафаровка таба борылып, «Синең дә чынны әйтә торган гадәтең бар икән, ялгышмадың», диде. «Мин чыннан да аңардан куркам. Мин аны кул тидерергә ярамый торган изге бер нәрсә әйтеп карыйм. Моны син әлбәттә аңламыйсың». Дәфтәрдә үзе турында сүз чыккач, гәрчә моны алдан белүенә дә карамастан, Гөлшәһидәнең бөтен тәне эсселәнеп китте. Шуннан соңгы үзенә кагылышлы юлларны ул тиз-тиз генә укыды. Гүя куркыныч урыныннан ашыгып үтеп китәсе килә иде. Ә кайберәүләр алай дип тормый бит. Ресторанга да алып бара. Ә рестораннан соң... «Авызыңны яп!» дип ачу белән кычкырды Николай Максимович Ханзафаровка. Әйе, без генең театрдан соң ресторанга баруын ишеткән идек. Кемдер бу хакта бик тырышып, авыз суларын корытып хәбәр тарата иде. Безнең палатага ихтимал ул имеш-мимешләрнең 10ннан бер генә килеп җиткәндер. Ләкин шул ишетелгән кадәресе дә безне бик каты җәберсетте. Без гегә чын күңелдән үпкәләдек. Аңа үзенә күрә бойкот игълан иттек. Чөнки без аны өчебез дә ярата идек. Шуңа күрә аның тарафыннан эшләнгән килешмәгән эшне күтәрә алмадык. Ярату хакы күрәсең, арага бер кемне дә кертми. Без гегә бойкотыбыз никадәр авыр тәэсир итүен күрдек. Ләкин һаман үз сүзебездә калдык. Аны гафу итәргә ашыкмый идек. Г безнең палатага икенче тапкыр кергәннән соң гына без гайбәт кармагына эләгүебезне аңлый башладык. Ләкин бу турыда әле үзара сөйләшми идек.
Соңгы вакытта без гомумән аның исемен берничек тә телгә алмый башлаган идек. Менә шунда Ханзафаров аның исемен телгә алды һәм әлеге сөйләшү башланып китте. Туган анаңны мыскыллау иң зур гынах булган кебек, пак хатынга нахак яла ягуда иң зур гынах, дип сүзен дәвам итте Николай Максимович. Чүпне безнең палатага күбрәк син ташыдың, Ханзафар. Яңадан шундый гайбәт ташый башласаң, кара. Балашов белән мин дә Ханзафаровка әйткәләдек. Ул аптырап калды. Мин кешедән ишеткәнне генә үзем уйлап чыгарганмы? Доктор Саматов сөйләп тора иде, дип акланды Ханзафаров. Үзен шул кадәр яклаган, үзенә шул кадәр хөрмәт күрсәткән карт артистка 1000 рәхмәт укыйсы килде Гөлшәһидәнең. Ул хәтта күз яшен сөртеп алды. Ләкин бу сөенү яше иде. Ак чәчәкләр. Беренче бүлек. Шагыйрь төн йокларын калдырып яхшы шигырь язса, рассам 1000 бәләле эзләнүләрдән соң гүзәл картина тудырса, сынчы ак мәрмәрдән камиллеккә ирешкән сын иҗат итә алса, композитор халык күңелен тибрәтә торган көйнең тылсымлы ачкычын тапса, мәгънәсен һичбер сүз белән дә аңлатып булмый торган татлы иҗат рәхәте кичерә. Бу минутта алар бүтән бер нинди бәхет турында да хыялланмыйлар. Чөнки кешегә бирелә торган ак бәхетнең иң зурысы алар кулында инде. Дөньяның бөтен байлыклары, зиннәтләре, рәхәтләре бер якта торсын. Күңел шул хәтле якты, шул хәтле киң һәм саф, йөрәк шул хәтле дәртле, сулыш шул хәтле иркен, күзләр шул хәтле ерак күрә. Бөтен матурлык һәм хакыйкать синең алда ишекләрен кайрып ачкан сыман. Өметсез авыруны терелтеп, аны үлем тырнагыннан тартып алып, яңадан нурлы яшәү юлына озаткан врач та иҗат рәхәтен шагыйрь, рәссам, композиторлардан ким кичерми. Алай гына да түгел, аның иҗат җимеше бер караганда иң югары сәнгать әсәрләреннән дә өстен. Чөнки ул табигатьнең иң бөек әсәре кешенең үзен дәвалады. Шулай булса да, иҗат җимеше халык хөкеменә куелгач, шагыйрьгә, рәссамга, композиторга, җырчыга, артистка, рәхимле укучылары, тыңлаучылары, тамашачылары шау килеп рәхмәтләр яудыралар. Дөнья яңгыратып кул чабалар. Дан шөһрәт ширбәтен тустаганның зурысы белән эчерәләр. Әмма врач иҗатының гүзәл җимеше бер кайчан да күргәзмәгә куелмаганга, кешеләргә күренми, аңа берәү дә алкышлар яудырмый, аяк асларына чәчәкләр сипми. Күптән түгел генә Әбүзәр абзый Галина Петровнаны терелтеп, тазартып больницадан озатты. Аксинья Алексеевна белән Галина Петровна актык мәртәбә кабинеттан чыгып киткәч, ул әле генә шатлык сөенеч белән тулы күңелендә кинәт ниндидер гаҗәеп бер бушлык сизде. Бугазына кайнар төер, күзенә яшь тыгылды. Берничә сәгатьтән ул аларны яңадан күрәсендә белә югыйсә. Алар бүген әле аларда куналар. Фатихәт тә инде анда табын корып йөри торгандыр. Шулай да карт профессорга моңсу иде. Больницадан тыш очрашу ул инде бөтенләй башка бер очрашу. Хисләр дә, уйлар да башкача була. Больницадагылары бүтән кабатланмый инде. Әбүзәр абзый урындыкка утырды, терсәгенә таянды. Ниндидер көч аны тәрәзәгә тарта иде. Аңа калса, койма буендагы гөлҗимеш әле һаман чәчәк атып утыра кебек. Ул башын күтәреп тәрәзәгә карады. Гөлҗимеш куагын кар баскан. Агачлар кичәге җылы кардан соң шау чәчәккә күмелгән кебек. Һичбер кер кунмаган бу ак агачларга профессор шактый озак карап торды. Һәм бакчадагы саф ак матурлык аның күңеленә дә тула башлаган шикелле булды.
Бүген менә яңа озату. Профессор алдында инде үз киемен кигән, йөзе шактый суырылган, саргайган, ләкин сәламәтләнү сөенеченнән яктырган Асия басып тора. Ул, чая җан, башын кыңгыр салып мутлана, назлана төшеп, иреннәре белән генә елмая. Ак халатын иң башына игътибарсыз гына ташлаган. Шушы игътибарсызлыгында, үзенә бер төрле наян елмаюында, сулу гәүдәсен тотышында инде бүтән бер нәрсә, авыруларда булмый торган сәламәт ашкыну яралгысы күренә. Больницадан чыгып бераз ял иткәч, ул инде бөтенләй матурланып китәр. Чәчәк аткан гөлгә охшый башлар. Я, Асиякәй, сау бул. Яңадан бер кайчанда авырма, диде профессор беренче тапкыр аңа син дип дәшеп. Бу кызны ул бик яратты. Яраткан кеше белән аерылышу хәтта больницада да ямансу. Кара, туеңа чакыр, диде ул кызарып киткән кызга бармак янап. Туем гына булсын, түремә утыртырмын, диде Асия, һәм рәхмәт укый башлады. Профессор кулын селекте. Кара, Асия, бүгеннән үк тансыга чапмаска, мотоциклда да йөрмәскә. Организм тәмам ныгыганчы аңа ял бирергә кирәк. Соңыннан җаның теләгәнчә биерсең дә, йөрерсең дә. Вәгъдәме? Бер айдан яңадан миңа килеп күренерсең. Шулай сөйләшкән идек бит. Онытма. Саф һавада күбрәк йөр. Профессор урыныннан торды. Асия янына килде. Я, бар инде. Кайт, диде ниндидер сәер тавыш белән. Аннары кызның аркасыннан какты да, тамагына тыгылган төерне сиздермәс өчен почмакка таба китте. Түбәнге катта рентген аппараты эшли башлады. Әкрен генә гөжләү ишетелә. Коридорда йөгереп үткән аяк тавышлары ишетелә. Күрәсең, кемнедер алып киләләр. Әбүзәр абзый артына борылмыйча Асияның чыгып киткәнен көтеп торды. Асия китеп 10-15 минутлар үткәч, профессор кабинетыннан чыкты. Урам як бакчасына караган коридор тәрәзәсе янына килде. Карлары көрәлгән такыр юлдан Асияләр китеп бара. Асия әнисен култыклаган. Безгә борылып та карамас инде, дип уйлады профессор. Аның нәкъ шушы яшерен теләген сизгән кебек, Асия артына борылды һәм бик күңелле итеп баш өстендә кулын болгады. Менә больница юлы буп-буш инде. Тик шәрә агачлар шаулыйлар да, җирдән җәяүле кар себерә. Менә юлга чыгар алдыннан Гөлшәһидә буп-буш бүлмәдә бер үзе әйберләрен чемоданга тутыра. Ул моңсу, хәрәкәтләре сүлпән. Теге вакытта тулай торак тәрәзәсеннән карап торган чагында аның әле ичмасам хыяллары бар иде. 2 айлап Казанда торасы бар иде. Бүген инде аның бер нәрсәсе дә юк. Дамбасы да, тәрәзәдәге өмет уты да. Ни бары бер кише калган. Әбүзәр абзый аңа больницада безгә керми китмисең дигән иде диюен. Ләкин Гөлшәһидә баш тартты. Нигә бичара йөрәкне тагын бер тапкыр бушка көйдерергә? Кинәт ишек шакыдылар. Сезне телефонга чакыралар, диде кемдер ишек ярыгыннан. Кем булыр икән? Фазылҗан мәллә, дип уйлады Гөлшәһидә. Чөнки аңа тулай торакка бүтән шалтыратучы кеше юк иде. Ләкин трубкадан профессорның ягымлы тавышы ишетелде. Көтәбез бит, Гөлшәһидә. Фатихат тәйнең камыры да кабарып чыкты. Гөлшәһидә мең рәхмәтләр әйтеп, яңадан баш тартып караса да, Әбүзәр абзый үпкәлибез дигән сүзен кабатлагач, барырга булды. Ул үз бүлмәсенә әйләнеп керде, ләкин йөрәге һаман сулкылдап тибә иде. Әзрәк тынычлангач, кешелеккә кия торган күлмәген чемоданнан чыгарды. Ләкин күлмәк таушалган, үтүкләмичә киярлек түгел иде. Яңа үтүкләнгән җылы күлмәген өстенә кигәч, Гөлшәһидә көзге алдына килде. Ябыккан, күзләре зурайган, йөзе дә суырылган. Умрау сөяге дә беленә башлаган. Гөлшәһидә пальтосын, бүреген киде, утны сүндерде. Бүлмә эченә ай нуры тулды. Аннары айны болытлар каплый башлады. Яктыра башлаган күңелгә тагын кара шәүлә ятты. Ник бара ул? Картларга хөрмәт йөзеннән генәме?
Әйе, фәкать шулай гына. Башка берни дә юк. Урам буш, салкын иде. Анда-санда гына ялгыз кешеләр күренгәли. Кайчак кайдадыр урамның аргы башында машина фарлары кабына да сүнә. Трамвайның шалтырап килгән тавышы ишетелеп куя. Ай күренми. Ул кайдадыр биек йортлар артына пысып калды. Гөлшәһидә трамвайга утырып тормады. Җәяүләп кенә китте. Кольцога якынлашкан саен урамда халык күбәя барды. Машиналар, троллейбуслар, трамвайлар еш очрады. Бауман урамы яшелле-кызыллы реклама утлары белән буеннан-буена балкып тора. Урамда гел яшьләр генә. Барысы да яңа мода белән киенгән. Элек булай ук түгел иде. Хәзер яшьләр киемгә бик хирыс. Парадныйга килеп кергәч, Гөлшәһидәне кулларына шәмсез шәмдәлләр тоткан канатлы фәрештәләр каршы алды. Бүтән вакытларда да шул фәрештәләрнең кулларына яна торган шәм тоттырасы килә торган иде Гөлшәһидәнең. Бүген бу теләге ни өчендер аеруча көчле иде. Әмма ни чара, янында шәме дә, шырпысы да юк. Әбүзәр абзыйлар аны бөтен семьялары белән бик җылы каршы алдылар. Кунак табыны әзер иде инде. Шундук залга алып кереп, өстәл янына утырттылар. Өйдә үзләре генә. Ят кеше юк. Мәдинә апа, Әбүзәр абзый, Фатихәт гел сөйләп торганга, чәй яны бик ямьле иде. Гөлшәһидәнең дә күңеле ачыла төште. Тартынулары кими башлады. Баштарак авызына су капкан шикелле утырган Мансур да азмаз сөйләштергәли башлады. Шулай да ул күбрәк аска карап, бал кашыгы белән чәен булгатып утырды. Ул тагын да суырыла төшкән кебек. Шигәләрендәге чал бөртекләр дә арткан шикелле. 26-27дә кешенең чәче агара икән. Димәк, аңа бик үк җиңел түгел. Илмирасын оныта алмый торгандыр дип уйлады Гөлшәһидә. Баланы йокларга яткырганнар ахырсы, күренмәде. Сизәсеңме, Гөлшәһидәкәем, өебез нинди җылы, диде Фатихәттәй, хәйләкәр генә көлемсерәп. Рәхмәт төшсен шул Йөзмөхәммәтне җибәргән кешегә. Бу бахырыбыз, ул профессор ягына ишарә ясады. Йөзмөхәммәт килгәч әйтә, юк, сезне монда ялгыш җибәргәннәр ди. Сөйләп бетерергә бир инде, Әбүзәр. Узган эшкә салават. Шул кайтарып җибәрде бит. Ә мин тегеңә күз кысам. Эт нәрсә икән үзе дә, барысын аңлады. Ихтыярыгыз, мин кушканны эшләргә генә килгән кеше дигән булды. Чыгып китте. Мин берәр сүз әйтмәсен дип ишекне дә Әбүзәр үзе бикләде. 5 минуттан чыксам, Йөзмөхәммәт дигәнебез баскычта тәмәке тартып утыра. Сүз куештык. Икенче көнне Әбүзәр эштән кайтканчы төзәтеп тә бирде. Түбәне дә яптылар, батареяны да куйдылар. Шыйта-крыйта. Булды инде, Фатихәттәй. Бик күп мактанасың, диде Әбүзәр абзый кар җыерып. Хәзер булды шул инде, диде Фатихәттәй иреннәрен бик канәгать сөртеп. Май эчендә торабыз. Үзең дә авырмыйсың, Мәдинә дә, бала да. Кем ул Йөзмөхәммәт, аны кем җибәргән? Буларын Гөлшәһидә белми иде. Шулай да яхшы булган, диде. Әбүзәр абзый урыныннан торып, рояль янына килде. 4 ел инде. Мансур киткәннән бирле аның рәтләп уйнаганы юк иде. 4 ел инде биредә радио белән телевизорны искә алмаганда, җанлы бармаклар уйнаган музыка, җанлы авыздан чыккан җыр ишетелгәне юк иде. Әбүзәр абзый үзенең яраткан ашказарын уйнап җибәрде. Аннары Гөлҗамалга күчте. Җырны да үзе үк башлады. Гөлшәһидә Әбүзәр абзый утырган урындык аркасына таянып, аңа кушылды. Шәмдәлләрдә генә утлар яна. Гөлҗамал, җиткән кызлар киндер җеп эрлиләр. Энҗе дә мәрҗән кызларның кулбавы. Авыр җан сөйгәннәрнең булмавы. Бу җырны Гөлшәһидә мәгънәсен аңлап җырламады. Тик кайдадыр хәтер туманында кулларына шәмсез шәмдәлләр тоткан фәрештәләр шәйләнгәндәй булды. Һәм кинәт айнып киткәндәй, җырның мәгънәсен төшенеп, уңайсызланып калды. Бүтәннәр игътибар иттеләр микән, юкмы, Гөлшәһидә күтәрелеп карый алмады. Шунда барысын да уңайсыз хәлдән коткарырга теләгәндәй, телефон шалтырады. Фатихәттәй чыгып тыңлады да, кире әйләнеп кереп, «Сине?» диде Мансурга. Фатихәттәйнең коры тавышы Гөлшәһидәне Мансурга борылып карарга мәҗбүр итте. Ә Мансурның уңайсызланып китүеннән аны хатын-кыз чакыруын аңлап алды.
Әле күңелдә җыр тәэсире дә бетмәгән иде. Әле Әбүзәр абзый уйнаудан да туктамаган иде. Барысы да кинәт тоныкланып китте. Гөлшәһидә бугазына килеп тыгылган дулкынны сиздермәс өчен тиз генә пальма артынарак яшеренде. Мансур әкрен генә сөйләште. Әбүзәр абзый уйный. Гөлшәһидә, Умырзаяны җырлап бир әле, диде. Мин кайчандыр шагыйрь Әхмәт Фәйзине дә валаган идем. Бу җыр аның истәлегенә чыгарылган диделәр. Ләкин Гөлшәһидә инде җырлый алмады. Ул кайтырга җыена башлады. Юкны сөйләмәле, диде Фатихәттәй, кунакның борчылуын башкалардан алдарак сизенеп. Тагын бер самавар чәй эчермичә җибәрәмме соң шундый кадерле кешемне? Яңадан кайчан күрербез үзеңне? Авылдан бер дә туймадыңмыни, Гөлшәһидә? Мансур сөйләшеп бетергәч, залга кермәде. Әбүзәр абзый уйнап туйды, рояль капкачын ябып өстәл янына килде. Аның кәефе шәп, күңеле күтәренке, күзләре, ак мыегы барысы да елмая иде кебек. Гөлшәһидә авылга гашыйк. Мин дә Чишмәдә эшләгәндә аннан аерыла алмам дип уйлаган идем. Ләкин укырга кирәк, Гөлшәһидә. Берничә айдан бездә урын бушарга тора. Мин сезне үз яныма алдырырмын. Турысын әйткәндә, өметем зур сезгә, Гөлшәһидә. Рәхмәт, Әбүзәр Гиреевич. Сез һәр вакыт минем күңелне күтәреп торасыз. Юк, сез андый нәрсәләргә мохтаҗ түгел. Ничек әйткән әле китап? Яшь чак, дәртле чак дигәнме? Илгә сәләтле яшь кадрлар кирәк. Ә сәләт аяк астында аунап ятмый. Әбүзәр абзый кулын күтәрде. Менә шулай ул дигән кебегрәк башын бер кагып куйды. Шәһәрдә турыр урын табуы да бик читен диләр, диде Гөлшәһидә ни әйтергә белмичә. Ул тиклесен инде, Гөлшәһидә бәгърем, буларга сөйләмә, диде Фатихәттәй. Фатир табу алар кулыннан килә торган эш түгел. Боерган булса, менә үзем карап карармын. Әбүзәрнең сүзен министрлар тыңласа, минекен йорт хуҗалары аяк аска салмас. Дөрес, диде Әбүзәр абзый елмаеп. Ул яктан безнең Фатихәттәй шәһәр советы председателе белән бер. Әбүзәр абзый Гөлшәһидәне кабинетына чакырды. Бераздан ишектә звонок булды. Аннары ашкынып, көлеп сөйләшкән яшь хатын-кыз тавышы ишетелде. Менә шушы китап инде. Жизнь әйтә, иртәгә үк укып килсен ди. Бик смелый язылган ди. Яңгураның балдызы килде, диде Әбүзәр абзый. Гөлшәһидә, мин сезнең алда уятлы булдым әле. Әнә карагыз. Ул кайчандыр Гөлшәһидәнең рәсеме торган буш рамны күрсәтте. Юкка чыкты бит. Берәү дә белми кая киткәнен. Ни эзләдек? Фазылҗан бик сокланган иде. Шул шәлдермәдеме дип шикләнәбез. Гөлшәһидә кызарды. Әллә ни зур югалту түгел, диде. Минем өчен зур югалту ул, Гөлшәһидә. Эшләп арыгач, мин аңа карап торырга ярата идем. Ул арада Илһамияның тавышы залда ук яңгырый башлады. Мәдинә апам, исәнмесез? Әбүзәр Гиреевич өйдә юкмыни? Кабинетында кунагы бар. Аягына бик биек үкчәле туфли, өстенә шакмаклы платье-костюм кигән, кыска кызыл чәчле Илһамия тик-тик басып ишек янына килде дә, ике кулы белән ишек яңагына тотынып, бик картинный итеп бусагага басты. Башын кыңгыр сала төшеп, Әбүзәр абзыйга «Исәнмесез?» диде. Гөлшәһидәгә дә тишегенә елмайды. «Гел яманлап йөри бу Илһамия», диде өстәл җыештырып маташкан Фатихәттәй. «Яңадан самавар яңартыйммы инде?» «Что сез, Фатихәттәй?» диде Илһамия тиз генә артына борылып. Ул Фатихәттәйнең чит кеше алдында үзен чәнчеп алуын бик яхшы төшенде. Мансур телевизор алдында утырып, тоташтыргычын боргалый башлады. Гөлшәһидә аңа бөтенләй ят, салкын күз белән карап алды. Фатихәттәйгә булышу нияте белән Гөлшәһидә кухняга чыгып китте. Мансур да самавырны алып чыга башлаган иде, Илһамия өстәлдән нәрсәдер алып аңа иярде. Күрәсең, Мансур белән Гөлшәһидәне икәүдән икәү калдырасы килми иде аның. «Мансур», диде ул кухня ишеге төбендә туктап, «бездә бик зур яңалык. Жизни белән апа аерылыштылар. Монда шау-шу булмасын өчен Жизни апаны Юрий Уфага озаткан булган икән. Шунда развод ясатканнар». Гөлшәһидә шунда ук кухнядан чыгып китте.
Ул Илһамияның моны Юрий аңа ишеттереп сөйләвен бик яхшы аңлады. Димәк, мине дә буямакчы. Нинди кабахәтлек. Илһамия барында Гөлшәһидәгә монда калу кыен иде. Күрәсең, хуҗалар да моны аңладылар. Ул яңадан саубуллаша башлагач, артык кыстамадылар. Илһамияның усал күзләре ялт-йолт итеп торды. Ул бер генә минутка да Гөлшәһидә белән Мансурга икәү генә калырга ирек бирмәде. Гөлшәһидә Мансурга саубуллашырга дип кулын сузгач, ул хәтта калтыранып китте. Мин сезне әзрәк озатам, диде Мансур. Мин дә сезнең белән, дип сикереп чыкты Илһамия. Мәшәкатьләнмәгез, диде Гөлшәһидә икесенә дә. Урамда Гөлшәһидә якты тәрәзәгә күз ташлады. Анда Мансур белән Илһамияның кара күләгәләре күренеп тора иде. Ак чәчәкләр. Өченче бүлек. Лекциядан соң профессор Гөлшәһидәгә берни әйтмичә өенә кайтып китте. Әбүзәр абзыйның әйткән сүзен оныта торган игътибарсыз кеше түгеллеген яхшы белгәнгә, Гөлшәһидә аңа үпкәләмәде. Борчылып, профессорның ассистенты Вера Павловна Иванова янына килде һәм аңардан ни булганын сорады. Вера Павловнаны Гөлшәһидә Верочка чагыннан ук белә иде. Бергә укыдылар. Вера 2 курс алдан барса да, икесе дә комсомол комитеты члены булганлыктан бик еш очрашалар. Бюро утырышларында һәм шаушулы комсомол җыелышларында һәр вакыт бергә булалар иде. Хәзер инде Верочка Вера Павловна, медицина фәннәре кандидаты һәм профессорның ассистенты, Гөлшәһидәнең бүгенге җитәкчесе. Ләкин алар һаман әүвәлгечә якын дуслар иде. Бәләкәй буйлы, сары чәчле Вера Павловна үтә биек үкчәле туфли киеп йөргәнгә генә бераз үсә төшкән булып күренә. Әмма балаларныкы кебек почмаклары чыкырланып торган кабарынкы иреннәре, уң битендәге энә очы хәтлегенә миңе, нәфис буе сыны бер дә үзгәрмәгән. Тик сөйләшүендә генә аерма зур. Элек ул хисләреннән янып, ашыгып сөйли торган иде. Хәзер тавышы тигез, ачык, салмак. Үзем дә аптырадым. Берни белмим, дип җавап бирде Вера Павловна Гөлшәһидәнең соравына каршы. Мин Мансур кайткан дип ишеткән идем. Гөлшәһидә тавышында аз гына да дулкынлану әсәре сиздермәскә тырышты. Чөнки Вера Павловна аның яшьлек мәхәббәте турында белә. Гөлшәһидә Казанга килгәч тә, алар шәхси тормышлары турында сөйләшкәннәр иде. Монысын да минем ишеткәнем юк бит, Гөлшәһидә, диде Вера Павловна гаҗәпләнеп. Бөтенләй тормыштан артта калып барам. Күптән кайтканмысың? Үзе генәме, семьясы беләнме? Белмим. Вера Павловна дустына ни кадәр авыр икәнен, аның калтыранып киткән керфекләреннән ачык сизде. Хатын-кыз мондый чакта бер-беренә аеруча сизгер була бит. Ләкин нәрсә әйтә ала иде ул аңа? Юатып та, киңәш биреп тә, хәтта яклап та булмый торган авыр бер очрак. Кызганыч бер фаҗига. Мондый мәхәббәтне бары тик Ходай күрсәтмәсен дип кенә әйтергә мөмкин. Гулечка, терапия бүлегенә төшә тор. Мин дә озакламам. Заданиеләремне генә биреп бетерим, диде Вера Павловна көрсенеп, һәм үзен көтеп торган врачлар янына китте. Терапия бүлегендәге дәвалаучы врачлардан Гөлшәһидә Маһирә ханымны яхшы белә иде. Эшләве дә аның бүлекчәсендә иде. Ләкин Маһирә ханымны бүлекчәдә тапмагач, Гөлшәһидә 2 кулын халат кесәсенә тыккан килеш, гөлләр һәм караватлар куелган озын коридорның ян тәрәзәсе янына килеп басты. Күңелендәге иртәнге күтәренке хис инде тоныклана башлаган иде. Ул хәтта үзенең иртәнге юләрлеге өчен үкенә дә иде. Кирәкмәс иде күңелне ул кадәр ышындырырга. Дөньяның агы белән карасын аера алмый торган 17 яшьлек тиле кыз чагы түгел бит инде. Чыдарга кирәк иде. Моңарчы чыдады бит.
Акылдан язардай көннәрдә дә бирешмәде. Ни дип ул кайтыр вакытлары якынлашкач кына юләрләнеп Федосеев дамбасына барды. Нинди өмете бар иде аның. Очрашсалар да, йөрәкләре генә әрнер иде бит. Чөнки семья җимерергә, кемнедер бәхетсез итеп үзенең бәхетен төзергә Гөлшәһидә бер кайчан да риза булмаячак. Иң яхшысы Мансур белән очрашмау әлбәттә. Кинәт аның башына яңа уй килде. Ник Әбүзәр абзый аны нәкъ менә бүген чакырды? Ник кичә, аннан элек чакырмады? Мәдинә ханым белән Фатиха әттәй кушканга гынамы? Әллә Мансур кайткангамы? Вера Павловна озаклады. Гөлшәһидә уйга чумып һаман тәрәзә янында басып тора. Бер вакыт аяк тавышына борылып караса, физиотерапевт Клавдия Сергеевна узып бара. Башы казныкы кебек кечкенә, гәүдәсе юан, карлыга төшкән калын тавыш. Ул ни өчендер Гөлшәһидәне килгән көненнән үк яратып бетерми. Бүген дә чәнешмичә уза алмады. «Кадерлем», – диде ул туктап, – «синең бер генә дә эшең юкмыни? Кайчан карама буй күрсәтеп басып торасың? Больница әдәп йорты. Монда тәти-мәтиләр килешми». Бу мәгънәсез кисәтүдән Гөлшәһидәнең хәтере калды. Бик ачы сүз белән җавап кайтарырга җыенган иде. Күңеле кинәт ташыды да берни әйтә алмады. Аулакка китеп, туйганчы бер елап алгач кына бераз тынычланды. Вера Павловна килү белән үк аның кәефсезләнгәнен сизде һәм ни булды дип сорады. Гөлшәһидә сөйләп биргәч, «Исең китмәсен, җаным, ул тәти-мәтигә», – диде. «Иргә чыга алмый утырып калган карт кыз ул. Шуңа күрә барлык яшь матур хатыннарга бозыклык ияләре дип күзен алартып карый. Икенче бәйләнсә, – диде Гөлшәһидә, – авыз йомып тормам». Вера Павловна аңа көлемсери төшеп карады һәм «шулай эшли күр» дигән шикелле керфекләрен сирпеп алды. «Гулечка», – дип ул Гөлшәһидәгә кыз чактагыча дәште. «Менә 4нче палата ауруларының тарихларын Маһирә Хәбировнадан алып тордым. Анда тагын йөрәк авырулы бер кешене китереп салганнар. Ниндидер бер татар язучысы ди. Миокард инфаркты». Гөлшәһидә тиз-тиз генә авыруларның тарихларын актарып чыкты. Ул 4нче палатада йөрәк авыруы белән ятучы артист Николай Максимович Любимовны һәм конструктор Андрей Андреевич Балашовны яхшы белә иде. Булар аның авырулары иде. «Язучы да безнеке булачак», – диде Вера Павловна һәм көлемсери төшеп өстәде. «Бөтен сәнгать бездә. Театрларына йөрергә, китапларын укырга вакытыбыз булмаса да, үзләрен күреп калыйк. Әйдә». Курска килгән врачлар айрым авыруларга ассистент җитәкчелегендә күзәтү алып баралар һәм үзләренең күзәтүләре турында конференциядә фәнни доклад ясыйлар иде. Гөлшәһидәгә бирелгән докладның темасы йөрәк авырулары белән бәйле булганлыктан, авыруларның да шундыйракларын аңа беркеттеләр. Гөлшәһидә эшли башлаганнан бирле 4нче палатадан инде 3 кеше терелеп өйләренә кайтып китте. Любимов белән Балашовның да кыен чаклары үтеп бара. Палатага кергәч, авырулар белән исәнләшеп, туп-туры Зиннуров караваты янына уздылар. Зиннуровны больницага бик авыр хәлдә носилка белән китереп салганнар. Ул бик каты ыңгырашкан, башын кая куярга белмәгән, тыны кысылганга, авызын зур итеп ача-ача сулыш алган. Сорауларга җавап бирмәгән, иреннәре күгәргән, кул-аяклары салкынайган, тамыр тибешен капшап сизеп булмаган. Хатынының әйтүенә караганда, Зиннуров кичә кич кинәт авырып киткән. Авырту күкрәк сөяге астында башланган һәм нитроглицерин каптыргач та басылмаган. Больницада аңа ашыгыч медицина ярдәме күрсәткәннәр. Кабат морфин, атропин, кардиамин уколлары ясаганнар, кислород сулатканнар. Шуннан соң гына авыруның йөзендә аз гына алсулык беленеп, тыны ачыла төшкән. Тамыр тибеше әзрәк сизелә башлаган һәм аны өскә палатага менгереп яткырганнар. Гөлшәһидә белән Вера Павловна килеп кергәндә, Зиннуровның хәле тагын начарлана башлаган иде. Вера Павловна тиз генә кислород мендәре алып, аңа кислород сулата башлады. Гөлшәһидә шприц алып килеп, кардиамин уколы ясады. Шуннан соң Зиннуровның сулышы тигезләнә төште, күзләрен ачты. Гөлшәһидә аның өстенә иелеп, «Кай җирегез авырта, Гайдар абый?» – дип сорады. Зиннуров кулын бугазына якын китереп, «Буа!» – диде. Аның тавышы бик зәгыйф иде.
Гөлшәһидә кесәсеннән стетоскопын чыгарып, авыруның йөрәген тыңлады. Хырылдап сулыш алуы сәбәпле йөрәк тибеше бик начар ишетелә иде. Маһирә ханым ашыгып килеп керде. Ул Зиннуровның кулын тотып тамыр тибешен тикшерде дә, «Нишләдең әле син, Хәйдәр?» дигән шикелле оялчан гына елмаеп, авыруның күзләренә карады. Аннары берничә тапкыр кулыннан сыйпап алды. Маһирә ханым уртача буйлы, әзрәк юаная башлаган 40-45 яшьләр тирәсендәге мөлаем хатын иде. Күзләре зур, калку, йомшак иреннәрендә һәрвакыт диярлек оялчан елмаю чагыла. Кашы, чәче чым-кара, авырулар белән иркәләп сөйләшә. Һәр сүзеннән диярлек шәфкатьлелек бөркелә. Врачлар бүлмәсендә Маһирә ханым Гөлшәһидәләргә электрокардиограмма лентасын, кан анализларын күрсәтте. Шик юк. Диагноз раслана. Миокард инфаркты. Кич белән Гөлшәһидә больницадан китмичә докладын язып утырды һәм берничә тапкыр Зиннуров янына кереп чыкты. Каты авыру юк чакта Сахалинга инфарктниклар ята торган иң кырыйдагы 4нче палатага кереп сөйләшеп утыру бер рәхәт була иде. Николай Максимовичның әңгәмәләрен тыңлау үзе ни тора. Гөлшәһидә еш кына больница палатасында утыруын да онытып, җаны рәхәтләнгәнче көлә иде. Бүген палатада бары тик Зиннуровның ыңгырашулары гына ишетелә иде. Гөлшәһидә кергән саен авырулар аңа сораулы карашларын төбиләр. Гөлшәһидә әкрен генә килеп Зиннуровның баш очындагы урындыкка утыра, кулын тотып тамыр тибешен тикшерә. Аның кайнар маңгаена салкынча кулын куя. Ул әллә ни әйтми, юатмый, вәгъдә итми, шулай да авырулар янына килеп утыруы белән генә дә аларга ниндидер җиңеллек китергәнен тоя. Ихтимал, алар Гөлшәһидә яннарында утырган чакта вакытлы гына булса да караңгы уйларыннан арынып тора торганнардыр. Гөлшәһидә кайтырга дип чыкканда, урамда караңгы һәм яхшы ук салкынайткан иде. Аның өстендә исә шул иртән киеп чыккан җиңел пыльник кына. Ләкин ул суыкка чыдам булганга, ашыкмый гына җәяү кайтты. Урамнар буш. Тик кино тирәләрендә генә яшь җилкенчәкләр төркем-төркем җыелган. Гөлшәһидә аларга бер кадәр көнләшеп карап узды. Казанга килгәннән бирле аның бер тапкыр да кинога барганы юк. Акъярда исә ул бер киноны да диярлек калдырмый иде. Бер вакыт Гөлшәһидә туктап башын күтәрде. Күр, кая килеп чыккан? Әнә Әбүзәр абзыйларның якты тәрәзәләре. Әнә Әбүзәр абзыйның шәүләсе дә күренеп китте. Гөлшәһидәнең күзенә яшь килде. Кайчандыр бу бүлмәләрдә ул йөгереп йөри ала торган иде. Хәзер яшеренеп карарга гына калды. Әллә керергәме? Кунаклары барын белмәсә, Гөлшәһидә бәлки кергән дә булыр иде. Әле көндез үк Диләфрүз аңа Аксюша түти турында сөйләп бирде. Гөлшәһидә төне буе газаплы уйлар белән борчылып чыкты. Ләкин күпме уйлансаң да, уйларның очына чыгарга мөмкин түгел. Иртән дә ул җиңеллек сизмәде. Сөякләре авыр, хәрәкәтләре сүлпән иде. Тәрәзәдән шул ук шәһәр манзарасы күренә. Ләкин бер яме юк. Йөрәккә тия торган борчу да борчу гына. Гөлшәһидә киенде дә больницага барырга дип тулай-торактан чыкты. Урамда, чатта бераз икеләнеп туктап калды. Турыга китсәң, Фукс бакчасына барып чыгасың. Әллә бүген дә барыргамы югыйсә? Бәлки нәкъ менә бүген барырга кирәктер. Аннары инде бер кайчанда кирәк булмавы мөмкин. Кинәт Гөлшәһидә кырт борылды да больница юлына төшеп китте. Җитте инде, акылга утырырга вакыт. Баскычтан Диләфрүз йөгереп төшеп килә иде. Ак калфагын бүген аеруча көязләндереп кигән. Күзләре көлтә-көлтә нур сибәләр. Гөлшәһидә аны дәшеп алды да Зиннуровның хәлен сорады. Үзгәрешсез, Гөлшәһидә апа, дип җавап бирде сестра. Һәм күз ачып йомганчы приемный покойга кереп югалды. Аннан Сәлах Саматовның күңелле тавышы ишетелә иде. Гөлшәһидә плащын салып ак халатын киде. Аннары көзге алдына килеп калфагын төзәтте һәм Сахалинга менеп китте. Палатаның ишеге ачык. Авырулардан Николай Максимович кына уянган. Ике беләгеннән лямкалар белән караватка бәйләнгән Андрей Балашов чылбырланган баһадир төсле йоклап ята. 4нче караваттагы авыруда йоклый. Гөлшәһидә Николай Максимович белән баш кагып исәнләште дә Зиннуров янына узды. Зиннуров аның сак кына атлап килгән аяк тавышын ишетеп, кирфекләрен күтәрде. Күзләре әрнүле иде аның. Йөзе дә аппак.
Гөлшәһидә тамыр тибешен капшады. Һаман бик зәгыйфь. Әмма бүген ул Гөлшәһидәнең сорауларына ачыграк җавап бирде. Сул як калак сөяге бер туктаусыз авыртып тора һәм күңел булгана дип зарланды. Кичтән тыны кыскан, хәзер йөрәге эчтән сыкрап авырта. Гөлшәһидә Зиннуров яныннан чыкканда, аның тулай торактагы иптәшләре әле яңа киләләр иде. Аларны төркем булып килсәләр дә, студентлар белән һич бутап булмый. Алар яшь ягыннан гына түгел, үз-үзләрен тотышлары, җитди басынкылыклары, сөйләшүләре белән дә студентлардан аерылып торалар. Булар инде авыруларны терелтү сөенечендә, мәет озату ачысында ничә тапкыр йөрәкләреннән кичергән. Дөрес дәвалау юлын табып шатланган, ялгыш диагноз өчен төннәр буе газапланган кешеләр. Аларның күпчелеге авылда, районда эшли. Кыен минутларда киңәшер өчен күп вакытта алар янында бер кеше дә булмый. Аларны төненә әллә ничә тапкыр килеп уятып алып китәләр. Кунакка барсалар да кая икәнен әйтеп калдыралар. Кинода, театрда утырганда да аларны еш кына доктор к выходу дип дәшеп алалар. Врачлардан арттарак бакча юлында тагын 3 кеше күренде. Берсе башына ак шәл ураган, өстенә кыршыла төшкән хәтфә пальто, аягына сары читек һәм сай калош кигән олы яшьтәге хатын. Икенчесе яшь кенә диңгез офицеры. Аның кырыеннан башын аска иеп, җиңел накидкалы ябык кына кыз атлый. Парадныйга җитәрәк кыз нидер исенә төшкәндәй капыл гына туктады. Бер кадәр гаҗәпләнгән һәм курыккан кеше сыман агач башларына карап алды. Җил дә юк кебек, яфраклар коелалар да коелалар. Берсе кызгылт сары өрәңге яфрагы кызның кулына ук килеп төште. Ул аны тотып алды һәм бер әйләндереп карагач, диңгезчегә сузды да үзе кызу-кызу атлап алдан китте. Түбәнгә иптәшләре янына төшкәч, ярым түгәрәк итеп салынган биек түшәмле, кафель идәнле вестибюльдә Гөлшәһидә тагын әлеге 3 кешене күрде. Кыз өс киемен салып, ак халат кигән иде инде. Менә ул диңгезче алдына килде дә, әкрен генә: "Син кайт инде, Илдар", диде. Һәм егетнең җавабын да көтмичә баскычтан менеп китте. "Асия", дип кычкырды диңгезче аның артыннан. Инде берничә басма югары менеп өлгергән кыз башын игән хәлдә туктады. 1 минут шулай басып торды. Аннары ялт итеп артына борылды. Кыңгырт күзләре дымланып ялтырап китте. Диңгезче аңа таба бер адым атлауга, ул ябык кулын бите алдында тиз-тиз селкеп алды. Юк, берни әйтмә диюе булды ахырсы. Ул арада карчык та алар янына килде. "Кызым, Илдар белән ипләп кенә саубуллаш", диде. "Ни хәл итәсең? Авыру агач башыннан йөрми." "Әни, зинһар", дип кычкырып җибәрде кыз. Аның тавышындагы чиксез әрнү Гөлшәһидәне тиз генә диңгезчегә карап алырга мәҗбүр итте. Диңгезче урыныннан кубып, күз ачып йомганчы кыз янына килеп басты. "Нигә миннән яшерәсең?" дип сорады ул дулкынланып. "Асия, ни булды?" "Эй, улым, нәрсә яшерик синнән?" диде карчык кызы өчен. "Синең нәкъ шул сәгатьтә килеп төшәсеңне белмәдек бит. Профессор белән алдан сөйләшеп куйган идек." "Асия, яшермә", диде диңгезче яңадан. "Мин врач буласы кеше. Авыру мине." "Мин авыру түгел", дип кычкырды кыз диңгезчене бүлдереп. Аннары ниндидер ярсу белән нәкъ киресен өстәде. "Илдар, мин бөтенләй чирләшкә. Миндә комбинированный порог. Мин..." Ул култыксага капланып елап җибәрде. "Мин бу дөньяныкы түгел. Син юкка өметләнмә." Ак чәчәкләр. Өченче кисәк. Беренче бүлек. Бик зур буалар була. Су өстендә көзге кебек шып-шома, тып-тыныч, гүя ул юаш, күндәм.
Улагын ачсалар, гөрләргә тотына. Тегермән ташларын, турбиналарны әйләндерә, улагын япсалар, тагын тынып кала. Һәм мәңге шулай буйсынучан булып яшәр төсле. Әмма тәҗрибәле гидролог аның эчендә кайнаган ачуны сизә. Аның колагы кайдадыр төптә бөтерелгән дулкыннарның ярсу гөрелтесен ишетә. Буа гомерле түгел. Ул фақат беренче яшенле яңгырны гына көтә. Ерак төньяктагы чагыштырмача бәләкәй больницадан килеп, Казанның зур яңа больницасына эшкә урнашкач, Мансур да башта мондагы колачны әлеге күз күременә җәелгән буа суына охшатты. Буаның көченә, мәхәббәтлегенә сокланды. Зур коллектив гаҗәп тыныч, күндәм эшли иде кебек. Фазылҗан Яңгураның кыюлыгына, кодрәтенә, тезгенне нык тотуына ул башта гашыйк булды. Аның кулына килеп эләгүенә чын күңелдән шатланды. Ләкин тора-бара ул уйга кала башлады. Кайсыдыр аңа сүз арасында гына әйтеп салды. Егеткәем, шуны онытма. Бер күктә ике кояш була алмый. Мансур әлбәттә бу сүзләрнең мәгънәсенә төшенеп җитмәде. Беренче кояш кемдә, икенчесе кем? Һәр хәлдә ул үзе кояш булып күккә менеп утырудан ерак тора иде. Баш күз алып, коллективка ияләшә, кешеләргә ныграк күз сала торгач, Мансур әлеге буа янына килеп чыккан гидролог шикелле, аның төбендә ниндидер дулкыннарның борчылу гөрелтеләрен ишетә башлагандай булды. Тавыш тынсыз гына эшләп килгән сәләтле хирургларның әле берсе, әле икенчесе больницадан китә торды. Бер төрлеләре башларын иеп, мыштым гына китеп барсалар, бүтәннәре яхшы ук тавышта кубардылар. Яңа кеше буларак, Мансур башта бер читтәрәк торды. Бәхәсләргә катнашмады, эшләде дә эшләде. Яңгура аңа һәр вакыт ачык чырайлы булды, мактады. Яңгура ныграк мактаган саен, Мансур коллегаларның авыр карашларын күбрәк тоя башлады. Намуслы кеше буларак, ул моны күтәрә алмады һәм бер көнне Юматша Әхмәтшин дигән үзе кебек яшь хирургтан моның сәбәбен сорады. «Ашыкмагыз», – дип киная белән җавап бирде Юматша. «Минемчә, сез үз өлешегезне күбебездән алдарак алырсыз». «Нинди өлеш?» – дип кайтарып сорады Мансур. «Кеше төсле ачык кына әйтеп әйтергә ярамыймы?» «Ачыктан-ачык сөйләшкәннәр бездән китә тора, Мансур». Шушы сөйләшүдән соң 2-3 атна үтте микән, Мансурны Яңгура янына чакырып китерделәр. «Утырыгыз», – диде ул иң башы аркылы урындыкка ымлап. Үзе 2 кулын артына куеп, арлы-бирле йөренүендә булды. Мансур нидер буласын сизенгәндәй урындык читенә генә утырды. Кич якынлашып килә. Тәрәзәләр дә, кар да, хәтта кар өстенә яткан күләгәләр дә зәңгәр су. Кайдадыр самолет гүли. Очкыч тавышы тына барган саен, почмактагы зур сәгатьнең текелдәве ачыграк ишетелә. Вакыт-вакыт Яңгураның бер ботинкасы шыгырдап куя. «Мин сез керткән яңалыкны күрдем», – диде Яңгура, сизелер-сизелмәс кенә мыскыллы көлемсерәп. «Операция бүлмәсе ишеге башына сезнең инициатива буенча латынча авыру кеше барында үзара сөйләшүләр дә, көлүләр дә бетсен, игътибар авыруга гына», – дип язып куйганнар икән. «Моны мин уйлап чыгармадым, Фазылҗан Җангирович. Мондый язу...» «Атаклы хирурглар эшләгән бик күп операционныйларның ишек башын бизәп тора. Тыйнаклыгым аркасында мин моны яздырмаган идем. Сез кирәк тапкансыз икән». Кинәт аның маңгаендагы текә сызык тибрәнә башлады. «Что ж, ләкин миңа калса операция залында гына түгел, палатада да авыру белән сак булырга кирәк. Сез авыру Сәлимовага ниләр сөйләдегез?» – дип сорады ул кинәт. «Кайсы Сәлимова турында сүз бара?» – дип сорады Мансур тыныч кына. «Бездә алар икәү». Яңгура Сәлимовларның икәү икәнен белми иде. «Аның каравы сез яхшы беләсез», – диде ул кискен итеп. «Сез аңа операцияны үзем ясыйм дип әйттегезме?» «Андый сүзне мин берәүгә дә әйткәнем юк, Фазылҗан Җангирович. Әгәр сезгә шундый сүз җиткергәннәр икән, бу чепче ялган. Авыруның үзеннән сорарга мөмкин». «Авыруны борчырга безнең хакыбыз юк. Ул болай да ни акыллы, ни тиле», – диде Яңгура күз кырыйлары белән Мансурга карап. Аның тавышында ачу һәм ышанмау иде. Шул чак Мансур утка май өстәгәндәй: «Врач этикасы авыруның теләге белән дә исәпләшергә куша», – диде.
Күлмәк кистерергә килмәгән лә ул монда. Тормышын да, семьясының бәхетен дә үлчәүгә сала. Шулаймы? Диде Яңгура әкрен генә. Элек астыртын агитация, аннары врач этикасы. Юк, барып чыкмас. Сез авторитетны ансат юллар белән яуларга маташасыз, Мансур. Ә мин бөтен начальствоны, хәтта коллегаларымны үземә каршы куеп булса да сезне, бөтенләй тәҗрибәсез һәм исемсез бер гафу итегез мальчишканы, сәләтлерәк врачлар бар чагында үземә ассистент итеп билгеләдем. Эшкә өйрәтим дигән идем. Әбүзәр Гирәевичнең да күңеле булсын дигән идем. Күрәсең, рәхмәтегез шушы икән. Берничә ай эчендә Мансур инде Яңгураның фигыль холкын бераз белә башлаган иде. Аның көйсезләнүләрен, кул астындагы кешеләргә җикеренүләрен, хәтта операция вакытында инструментларны атып бәрүен күргәләгәнгә, үзен кабинетка чакырып күзгә-күз генә әрләвен ниндидер өстенлек күрсәтү дип аңлады. Ләкин ялагайланырга уйламады. Яңгура аның эндәшмәвен үзенчә юрап, буйручан, янаучан тавыш белән «Карагыз аны», диде. «Минем белән көч сынашырга уйламагыз. Киңәш итмим. Акыл һәм тәҗрибә җыясыгыз килсә, минем белән бергә атлагыз». Шуннан соң Яңгура Мансур рәхмәт әйтер дә башын иеп чыгып китәр дип көтте. Әмма бу егет андыйлардан түгел иде ахрысы. «Фазылҗан Җангирович», диде ул сабыр гына. «Миңа бер сүз әйтергә рөхсәт итегез әле. Миннән сәләтлерәк, миннән тәҗрибәлерәк врачлар була торып, мине ассистент итеп хата ясагансыз икән. Хатаны төзәтергә соң түгел бит әле». «Уйлап сөйләшегез», диде аңа Яңгура эчтән калтырап. «Хатаны төзәтү берни тормый. Ләкин мин остаз. Гәрчә сез кадеремне белмәсәгез дә, мин сезнең турыда да кайгыртырга тиешмен. Әгәр мине аз гына хөрмәт итсәгез, хәзер үк Сәлимова янына барырга тиешсез». «Мин әзер, ләкин ни дип әйтергә тиешмен аңа?» Яңгура сүз беткәнлеген белдерергә теләгәндәй, тиз генә артына борылды. «Сез азат, ләкин иртәгә операция өстәле янына якын киләсе булмагыз. Башкалар ассистентлык итәр». Мансур баш иде дә чыгып китте. Коридорда тәмәке кабызды. Ул аптырады. Күрәсең, Яңгураның обходы вакытында нәрсәдер булган. Мансур кичә төнлә ашыгыч операция ясаганга иртән соңарак калып килде һәм бер нәрсә дә белми иде. Хәер, алдан бер кадәр әзер булгангамы, Яңгураның кисәтүе аңа күңелсез булса да әллә ни каты тәэсир итмәде. Чөнки аның Сәлимовага операция ясарга уйлаганы да юк иде. Авыру үзе дә аңардан моны үтенмәде. Операцияны Фазылҗан үзе ясаячагы да билгеле иде. Бу бик табигый дә. Катлаулы операцияны һәр җирдә тәҗрибәлерәк кешеләр ясый. Ахрысы, минем ассистентлык итүемне ошатмый Фазылҗан Җангирович дип уйлады Мансур. Хатын-кыз мондый чакта бер елар иде дә тынычланыр иде. Ирләрнең күз яше саранрак. Шуңа күрә һәр төрле кимсетелү аларның йөрәкләрендә ятып кала. Мансурның кем белән булса да бер сөйләшеп эшен бушатасы килде. Ләкин ул ялгыз иде. Һәр җирдә, эштә дә, урамда да, өйдә дә ялгыз иде ул. Илһамия әллә ничек, яндырмый да, көйдерми дә. Икенче көнне иртән ул больницага гадәтенчә 9-га килде. Туп-туры авырулар янына керде. Палаталарның берсендә утырганда, резин тәгәрмәчле ак арбага салып Сәлимованы операциягә алып китүләрен күреп, аңа күңеленнән хәерле юл теләде. Озак та үтмәде, коридорда ниндидер ыгы-зыгы купты. Мансур да коридорга йөгереп чыкты. Сестраны туктатып, ни булды дип сорады. «Ужас!» диде сестра. «Сәлимова операция өстәленнән торып киткән. Фазылҗан Җангирович инструментларны атып бәргән. Наталья Владимировнаның беләген яралаган. Сүгенә, ужас!» Мансур катты да калды. Бу кадәресен ул көтмәгән иде. Ак чәчәкләр.
Икенче бүлек. Күп тә үтмәде, клиниканың барлык хирурглары бүлек мөдире Самуил Абрамович бүлмәсенә җыелдылар. Бу вакытта инде кайбер нәрсәләр ачыклана төшкән иде. Авыру башта ук Фазылҗан Җангировичның операция ясауына риза булмаган икән. Ул операцияны Мансур Таһиров ясасын дип үтенгән. Әмма минлеге кимсенгән, шуның өстенә кызыклы очракны да кулыннан ычкындырасы килмәгән Яңгура авыруның теләге белән исәпләшүне кирәк тапмаган. Ә хәзер, гәрлегеннән күлмәгенә сыеша алмыйча, Яңгура Дилбәр Сәлимованы 1 минут тотмый клиникадан кууны таләп итә иде. Коллегалары мондый гадәттән тыш таләпкә гаҗәпкә калдылар, әмма ул фәкать үз 90-ын тукыды. Аңа хәтта каравы куркыныч иде. Кызарган, бүртенгән, чәче тузгыган. Әгәр аның таләбе үтәлмәсә, ул бөтен больницаны пранзаран китереп ташлар төсле иде. Зур кылыч борынлы, калку маңгайлы, кара кысалы күзлек кигән Самуил Абрамович Яңгураның булай ярсуына аптырап калды. Аны үзенчә тынычландырырга тырыша башлады. Атакаем, Фазылҗан Җангирович, зинһар, булай кызмагыз әле. Безнең тормышта нинди генә хәлләр булмый. Юк, зинһар, тыныч кына. Без рәхмәт ишетер өчен... Атакаем, Фазылҗан Җангирович, үтенәм. Фазылҗан аякка баскан Самуил Абрамович алдында капыл гына туктады. Юк, Самуил Абрамович, я мин, я ул. Мин бала түгел, үгетләмәгез. Соң ярамый бит болай, Фазылҗан Җангирович, атакаем. Без үзебез скандалны зурайтабыз. Чебеннән фил ясыйбыз. Министрлык бар, өлкә комитеты. Мондый эш өчен... Яңгура мыскыллы итеп авызын кыйшайтты. Анысы сезнең ише куркаклар кайгысы. Мин бернидән курыкмыйм. Бүген Мәскәүгә, Уфага, Ташкентка чакырып торалар. Сез кемнәр алдындадыр шыр җибәргәнсез икән? Барыгыз, эшләпәгезне салыгыз да барысын минем өскә ударыгыз. Рәхмәт әйтүчеләр табылыр. Атакаем, Фазылҗан Җангирович, ачу, пычак, акыл, сап дип әйтә бит татарлар. Зинһар, аегырак уйлашыйк. Моннан бер генә атна элек нинди хәл булган иде? Хәтерегездәдер, мәрхүм Шагинның хатыны бөтен клиника буенча иремне суйдылар дип ничек кычкырып йөрде. Авырулар моны ишеткәннәр лабаса. Сәлимовага да һич шиксез җиткергәннәрдер. Ә моның аңа ничек тәэсир итүе, аны юатасы, шиген таратасы урында сез дә... Ах, шулаймыни, дип кычкырып җибәрде Яңгура. Сез әле мине башка гөнаһлар өчендә гаепләмәкче буласызмы? Фазылҗан Самуил Абрамовичның борын төбенә үк килеп басты. Мин сезне хирургияның нәрсә икәнен беләсез дип уйлый идем. Хирургия турында берни дә белмәгән надан кешеләр генә хирург һәр пациентны терелтергә тиеш дип уйлый. Һәр операция, зурысы да, кечкенәсе дә тәвәккәллек. Яки. Мин 25 ел эшлим инде. Моңарчы минем өстәлемнән берәүнең дә торып киткәне булмады. Котыртмасалар, Сәлимова да китмәс иде. Моны мин кайберәүләрнең битенә шәпәп әйтәм. Сүзнең мондый юнәлеш алуын һич кем көтмәгән иде. Кабинетка җыелган врачлар уңайсызланып бер-берсенә карашып алдылар. Самуил Абрамович хәтта 2 кулын селкеп, «Юкны сөйләмәгез, Фазылҗан Җангирович», диде. Безнең коллективта мондый хәлнең булуы мөмкин түгел. Сез, сукыр, шуңа күрә берни дә күрмисез. Булган, һәм сез шуларны фаш итәсе, кызган тимер белән көйдерәсе урында яклап маташасыз, дип бүртенеп кычкырды Яңгура. Атакай, диде Самуил Абрамович. Әллә мин акылдан язган инде, әллә... Берни аңламыйм бит. Булай булгач, эшләр бик зурга китә инде. Юк, шулай да сез уйлагыз әле, Фазылҗан Җангирович. Сез мине җәберсеттегез, бик каты җәберсеттегез, атакаем. Һәм ул әллә ничек бөкрәеп төште. Яңгура аңа иң башы аркылы мәхлукка караган шикелле җирәнеп карады. Аңа каршы сүз әйтергә батырчылык иткән бер кеше бар иде. Әнә ул да бөтен коллегалары алдында хур булды. Ул җиңүчән бер караш белән, «Я, тагын кайсыгыз батыр?» дигән шикелле, барысын бер юлы күздән кичерде. «Шәкертләрем, менә шул», диде аннары.
Я мин, я Юләр хатын. Икенең берен сайлагыз. Курыккан һәм тәмам аптыраган Самуил Абрамович кечкенә бер өмет белән яңадан сүзгә кереште. Ничек була инде бу Фазылҗан Җангирович, диде. Ашказанында яман шиш бар дип уйланылган авыруны ничек чыгарып җибәрергә кирәк? Аны күрәләтә турып. Үзенә үпкәләсен, диде Яңгура Самуил Абрамовичка карамыйча гына. Әгәр без бүген берсенә юл куйсак, иртәгә икенчесе тыпырчына башлар. Фән абруе изге. Без җиңүгә авыр юллар аша барабыз. Кабинетта тынлык урнашты. Самуил Абрамович врачларга карады, теләктәшлек эзләде. Ул Фазылҗан Җангирович белән озак еллар эшләгәнгә, аның холкы чакма икәнен, үз сүзеннән кайтмаячагын яхшы белә иде. Фазылҗан Җангировичны шундый итәр өчен ул үзе дә аз көч түкмәде. Җитәкче, аның карашынча, тел-теш тидерерлек булмаска, аның әйткән сүзе кул астындагы кешеләр тарафыннан бер сүзсез үтәлергә тиеш. Яңгура гомумән власть яратканга, Самуил Абрамовичның тырышлыгы уңдырышлы туфракка төшеп, кирәгеннән артык җимеш бирде. Бүген Самуил Абрамович үзен бутылкадан аждаһалар чыгарырга көче җитеп тә, соңыннан аларны кире кертеп ябалмаган дәрвиш хәленә калганлыгын бик яхшы аңлады. Менә шушы тынлыкта коллективта әле яңа кеше булган, холык-фигылен берәү дә әле яхшылап белеп өлгермәгән, тыштан бик әдәпле, нәзакәтле күренгән Мансур Таһировның үз-үзенә нык ышанган тавышы ишетелде. Фән өчен түгел, фән кеше өчен, Фазылҗан Җангирович. Һәм барысы аңа таба борылып карадылар. Берәүләре куркып, берәүләре яшерен шатлык белән. Яңгура мондый җөрьәтне көтмәгән иде ахрысы. Тиз генә җавап таба алмады. Ә Мансур ул арада өстәп куйды. Амбиция өчен генә, абруеңа җил тигән өчен генә кеше гомерен корбан итәргә кемнең хакы бар, Фазылҗан Җангирович? Яңгураның уң як калкымы бии башлады. Сез ни сөйләгәнегезне уйлыйсызмы? Диде ул ачулы әкрен тавыш белән. Мин әле сезне кызганган идем. Исемегезне халык алдында әйтмәсәм дә, хатагызны аңларсыз дип уйлаган идем. Авыруны котыртучыларның берсе сез? Юк, мин моны болай гына калдырмам. Яңгураның бармак янавын күргәч, Мансур ихтыярсыздан көлемсерәп куйды. Фазылҗан Җангирович, диде ул тыныч кына. Янамагыз әле болай. Минем берәүне дә котыртканым юк. Сез бик яхшы беләсез. Кызган чакта уйламый әйтәсез. Минем сезгә хөрмәтем зур. Ул институттан ук башланды. Сез лекцияләрегездә безгә хирург намусын югары тотарга өйрәтеп килдегез. Ә хәзер җавапсызлыкка өйрәтәмме? Дип сорады Яңгура. Мин йөзләрчә кешеләрне үлемнән коткарган. Сезнең кебек йөзләрчә яшь белгечләрне тәрбияләгән. Инде килеп үз шәкертем алдында намуссыз, вөҗдансыз булдыммы? Фазылҗан Җангирович, сүз фақат бер күңелсез факт турында бара. Бу очракта сез хаклы түгел. Юматша да, ниһаять, ботинкасының очлы башы белән келәм казып туйды булса кирәк. Ашыкмый гына аякка басты. Ул имән төбе кебек нык иде. Куе чәчен ак калфагы эченә сыйдырып бетерә алмаган. Калфагы әче камыр кебек кабарып тора. Фазылҗан Җангирович, Мансур хаклы бит. Китсәне, дип мыскыллап кычкырды Яңгура. Ихтимал безгә урыннарны алмашырга да кирәктер. Ул минем урынга, мин аның урынына, Юматша каушамады. Фазылҗан Җангирович, сез бу сүзләрне беренче тапкыр әйтмисез. Без инде моңа күнегеп беткән. Бүгенге дулавыгызда чираттагы бер тамаша гына. Мансур яңа кеше, яңа күз күпне күрә. Аннары безнең кебек күшекмәгәндә әле. Ул бүген безнең күңелләрдә еллар буе җыелып килгәннәрне әйтеп бирде. Мансур әйтмәсә дә, иртәме, соңмы, башка берәү әйтеп бирер иде. Ни өчен сәләтле яшь врачлар бездән һаман саен китә тора? Җитәр, бу турыда дискуссия ачмагыз, диде Самуил Абрамович. Ул үзен яклаучы табылуга башта шатланган иде. Ләкин үзе көткән үтенү урынына яшьләрнең таләп итә башлауларын күргәч, ул курка калды һәм үзенең вәкаләте белән сүзне иң кызган җирендә үзәргә теләде.
Самуил Абрамович, сез булай да безне еллар буе тыеп килдегез, диде Юматша. Авызыбызны томаладыгыз. Инде бер башлагач әйтергә рөхсәт итегез. Ни өчен бездән Кириллов, Афанасьев, Хадиев һәм башкалар китте? Фәкать Фазылҗан Җангировичка каршы сүз әйткән өчен генә. Ул үзен остаз дип түгел, ишан дип уйлый. Ә безгә мөритләр итеп карый. Кеше ышанмас нәрсә, ләкин чын. Партбюрода бу мәсьәлә әллә ничә тапкыр күтәрелде. Ләкин иптәш Шапошникованың үз фикере юк. Ул партбюроны килештерү урыны дип кенә карый. Биредә партиясыз иптәшләр дә бар. Парт дисциплинаны онытмагыз, диде Шапошникова сикереп торып. Самуил Абрамович сөякчел кулы белән өстәл шакыды. Ярар, митинговать итүне бетердек, диде. Мәсьәлә аңлашылды. Калганын административ юл белән хәл итәрбез. Барыгызга да үтенеч, хәтта боерык. Фазылҗан Җангировичка каршы сүз куертмаска, коткы таратмаска, аның авторитетын күз карасы кебек сакларга. Ауру Сәлимова операция өстәленнән куркуы аркасында гына торып киткән дип аңлатырга. Без берәүне дә үз ихтыярыннан тыш операцияләмибез. Ә Сәлимова белән мин үзем сөйләшермен. Сезгә, Фазылҗан Җангирович, атакай, үтенеч шул. Ул өстәл тартмасыннан язу алды. Сез бу гаризаны язмаган дип уйлыйк. Менә үз кулыгыз белән ертып ташлагыз. Яңгура аның кулыннан язуны тартып алды да, бер ни әйтмичә чыгып китте. Оф, атакаем, диде Самуил Абрамович маңгай терен кулы яулыгы белән сөртеп. Ни кадәр сүз. Барысы да аякка бастылар һәм Мансур белән Юматша тирәсендә тупланып, яңадан кызып-кызып сөйләшә башладылар. Самуил Абрамович бераз тыңлап торды да, бер үк коллегалар монда сөйләгәннәр монда калсын, диде. Яшьләрнең булай туарылып китүе аны Яңгураның тузынуыннан бигрәк куркытты. Ни әйтсәң дә, Яңгурага ул күнеккән. Яңгура гадәттә әллә ни мәшәкать тә тудырмый. Ә яшьләр, күрдә тор, барысын да әйләндереп салачаклар. Самуил Абрамович гүя ерак күкрәүләренең тавышына колак салгандай бераз тынып торды да, Мансурны дәшеп алды. Әгәр ауру риза булса, операцияны сез ясарсыз. Мондый гаепләрдән соң мин бу операциягә тотынырга теләмим, Самуил Абрамович, диде Мансур. Ә сез башта уйлагыз, Мансур Закирович. Кырт кисәргә ашыкмагыз. Ак чәчәкләр. Өченче бүлек. Соңгы 2-3 көн эчендә Яңгура клиникада бөтенләй күренмәде. Ләкин дөя сөрлегүгә карап кәрван туктамаган шикелле, клиника тормышы да Яңгура килмәүгә карап, үзенең авыр, газаплы агышыннан туктамады. Яңа авырулар да кабул ителде, терелгәннәре чыга торды, операцияләр дә ясала торды. Тик Сәлимова турында сүз кузгалганда гына хирурглар ничектер уйга калалар иде. Мансур да күңелендә вакыт-вакыт эчке каушау тоя торган иде. Бу хәлгә ул гаҗәпләнде дә, ачуы да килде. Операциягә керешкәнче бу тойгыдан тәмам арынырга кирәк иде. Ул өенә иртәрәк кайтып, яхшылап ял итәргә булды. Ихтимал, арыганлык тәэсире генәдер. Ял иткәч, тән дә, күңел дә ныгыр. Булган хәлләрдән соң Мансурның бу операциягә бер дә алынасы килмәгән иде. Ул Самуил Абрамович белән бик озак тартышты. Ләкин авыру башка бер хирургка да риза булмагач, Мансурга артык киреләнергә урын калмады. Сәлимова ни сәбәптән операция өстәленнән торып китте икән? Курыккангамы? Юк. Аның өчен генә түгел, диде Сәлимова. Шундый хәлгә калганмын икән. Курыксаң да, Фазылҗан абыйны нигәдер
Күңелем тартмады. Менә белмим инде ничек әйтергә дә. Диләфрүз үз больницабызга салдырыйм дигән иде. Минем Фазылҗан абыйдан операция ясатасым килде. Аны бит газеталарда да шул хәтле мактыйлар. Мин аны башка кеше дип, Әбүзәр абзый шикеллерәктер дип уйлаган идем. Балаларымны күрергә теләвемне әйттем, ә ул... Гафу итегез, артык сөйли алмыйм. Бу сөйләшү моннан 2-3 көн элек булган иде. Бүген Мансур тагын Сәлимова янына керде. Палата эче байып барган кояшның кызгылт моңсу нуры белән тулган иде. Сәлимова ак юрганын ияк астына кадәр үк тартып, караватта сузылып яткан. Шул ук кызгылт моңсу нур авыруның ябык йөзенә дә төшкән. Нәфис, кырыс иреннәрендә дә тирән сабырлык белән әйтеп бетергесез авыр кайгы чагыла кебек. Мансур килеп кергәч, бу иреннәр калтыранып куйдылар. «Борчылмагыз», дип Мансур урындыкка утырды. Авыруның кулын тотып, тамыр тибешен тикшерә башлады. «Мин сезнең ихтыяр көчегезгә ышанам. Сез миңа ярдәм итәргә тиешсез, Дилбәр ханым. Вәгъдәме? Яңадан алдау булмасмы, Мансур Закирович? Сез, зинһар, үзегез ясый күрегез инде. Ни генә булса да, ни генә әйтсәләр дә, күңелем сезгә ышана. Рәхмәт. Ләкин сезнең ярдәм белән, Дилбәр ханым». Сәлимова дулкынлана башлады. Юрганы бер күтәрелде, бер төште. Юрган өстендәге китап идәнгә шуды. Мансураны күтәреп алган чагында Дилбәр бик каты дерелдәп куйды. Аннары тагын күзләрен йомды. Ул арада бүлмә эчендәге саф алсулык тагын да артты. Кояш инде тәрәзә турысына якынлашып килә иде. «Сезнең хатыныгыз бармы, Мансур Закирович?» дип сорады Дилбәр. «Бар», диде Мансур әкрен генә һәм «Иде», дип өстәде. Дилбәр аның идесен ишетмәде булса кирәк. Күз карашында да, иреннәре турышында да бернинди үзгәреш сизелмәде. Җавапка канәгатьләнгәндәй шулай сабыр, кайгылы килеш хәрәкәтсез ята бирде. Әкренләп сулышы тигезләнде. Хәзер инде юрганы беленер-беленмәс кенә тирбәлә иде. «Балаларыгыз?» «Кызым бар». Сәлимова бүтән сорау бирмәде. Мансур урыныннан торды, хәерле төн теләде, юата торган сүзләр әйтте. Шунда Дилбәр ярым йомык керфекләрен күтәрде һәм Мансурны кайнар күзләре белән яндырып алгандай булды. Бөтен нәрсәдән өметен өзгән сыман күренгән бу хатынның күңелендә яшәү өчен чиксез газаплы көрәш бара икән. Мансур моны шушы минутта аеруча ачык тойды. Ләкин Дилбәр чак кына көлемсерәп куйды. Башын кагып, рәхмәт әйтте. Мансур кичке тынлыкка һәм тынычлыкка тала барган урамга чыкты. Иңгер-меңгер. Төсләр тоныкланган, тик кояш баткан урында гына җете кызыл бәләкәй күл калган. Ул да минут сайын үзгәрә, тоныклана, зәңгәрсу соры төскә керә бара. Ә Мансурның күз алдында һаман шул алсу палата. Сабыр да, кайгылы да йөз, кайнар күзләр, нәфис тә, кырыс та иреннәр. Мансур җәяү кайтты. Яңадан аны эчке каушау тойгысы эзәрлекли башлады. Яңадан үз-үзенә ачуы килде. Аңа калса, урамнан узып баручылар да аның бу каушавын күрәләр. Шундый яшь, таза ирнең булай икләнүеннән көләләр иде кебек. Ул кесәләренә тыккан кулларын йодрыклады, башын күтәрде. Җете кызыл күлчек көрәнсу рәшә эчендә югалган. Аның каравы офыктан бераз өстәрәк, яп-якты буй сузылган. Ә тагын да өстәрәк, карасу яшел төстә хәтфәдә йомшак болытлар күренә. Араларына бәләкәй-бәләкәй якты күлләр җәелгән. Ни өчен ул миннән хатыныгыз, балаларыгыз бармы дип сорады икән? Әгәр булса, минем ирем, балаларым турында да онытмагыз дип әйтүе булды микән? Әллә үз хатының, үз балаларың өчен ничек тырышсаң, минем өчен дә шулай тырыш дип әйтте микән? Мөгаен шулай әйткәндер. Ишекне Фатихәттәй ачты. Аңа ияреп, Гөлчәчәк йөгереп чыкты. Хәзер инде Гөлчәчәк бу өйдә тәмам үзләште. Берәүдән дә тартынмый, көлә-көлә барлык бүлмәләр буйлап чабып йөри. Әтисен генә түгел, бабасын да аптыратып бетерә. Бабасы эшләп утырганда, өстәл астына шыпырт кына кереп, балагыннан тарта, песи булып кычкыра, я урындык артына басып, бабасын муйныннан кочып ала, я күзләрен каплап, «Кем бу?» дип сорый.
Бабасы тотып алып үбә башлагач, чәчрәп көлә. Бабасы кабинет ишеген япкан булса, ачкыч тишегеннән карый. Ишек астыннан кәгазь кисәге сузып кыштырдата. Кырын караучы, тиргәүче, җикеренүче булмагач, аңа тагын ни кирәк? Бабасы эшләп утырганда, аның китабын тартып алып, чижик-пыжик уйнарга өстерәп алып китүе дә аның өчен берни тормый иде. Мансур кызын кулына күтәрде дә бит алмаларыннан үпте. Көннәр узган саен Гөлчәчәк әнисенә күбрәк охшый бара. Мансур аны күргән саен Илмираны юксынып сызлана иде. Бүген дә шушы тойгы Мансурның йөрәген өтте. Ул яңадан Дилбәрнең «Сезнең хатыныгыз бармы?» дигән соравын исенә төшерде. «Фу, синнән дару исе килә, тием!» диде Гөлчәчәк читкә борылып. Мансур кызын идәнгә бастырды да өстен чишенде. Костюмын салды, юынды, аннары өстәл артына килеп утырды. Фатихәттәй яратмавын бер дә яшереп тормыйча, «Теге нәмәстәкәең шалтырата-шалтырата аптыратып бетерде», диде. «Юк, бетмәгән әле», дип Гөлчәчәк өстәл астыннан кычкырды. Бер көнне шулай Фатихәттәй әллә базардан, әллә кибеттән арып-талып кайтып керде дә, өс киемен дә салмыйча, алгы бүлмәдәге урындыкка утырды. «Уф, аптырап беттем», диде. Гөлчәчәк әбисе авырый дип белеп, Әбүзәр абзый янына йөгереп барды да, аны йолыккалап, «Дәвәти, әбекәемнең аптыравы беткән, тизрәк дару бир», диде. Күрәсең, хәзер дә шул дару артыннан чапты булса кирәк. Мансур табын яныннан торырга гына өлгергән иде. Илһамия килеп җитте. Ул бик кызу килгән ахрысы. Бит алмалары кып-кызыл булып яналар. «Мансур, үзең белән генә сөйләшәсем бар», диде ул, бүреген, пальтосын Мансур кулына ташлап. Шул ук вакытта көзгегә карап, күз ярмәс җитез куллары белән чәчен, күлмәк якасын төзәткәләде. Бу минутта ул эссе, матур, ирләрнең күңелләрен кытыклардай назлы елмая иде. Мансур аны үз бүлмәсенә чакырды. «Үзем эсселәдем, аякларым туңды», диде Илһамия диванга аякларын бөкләп утырып. «Берәр җылы әйбер белән аякларымны төр әле». Мансур уңайсызланып, кайсыныңдыр җылы халаты белән аның аякларын каплаган арада, Илһамия бер кулы белән аның чәчен тузгытты. «Минем аякларым пыяла түгел, ватылмый. Бу кадәр сакланмасаң да ярый», дип көлде һәм яңадан Мансурның чәчен тузгытып алды. Мансур берни әйтмичә, чәчен 5 бармагы белән артка сыпырып, аңа каршы урындыкка утырды. «Шул кадәр ерак утырмасаң, ашамам әле?» «Сез нидер әйтмәкче идегез бугай?» Илһамия аңа күз очлары белән бераз карап торды да, назланып, «Мин приемга килмәгән», диде. «Кай җирең авырта дип ашыктырма. Яле, башыңны имичә, миңа туры гына бер кара». «Юк, невозможный син. Читкә борыласың. Төньяктан тәмам кыргыйланып кайткансың. Чын, агаюлар арасында». Мин торган җирдә агаюлар юк иде. «Алайса, миңа карыйсың килми?» Мансур дәшмәде. «Бигрәк үпкәчел мальчик икәнсең», диде Илһамия, үзе дә турсайган булып. «Халатны алып бир әле». Кызыл озын тырнаклы бармагы белән ул үзе юри идәнгә төшергән халатны күрсәтте. Мансур торып халатны алды да, диван кырыена салып, яңадан үз урынына барып утырды. «Бик ашыгыч әйтәсе сүзегез бар иде шикелле», дип кабатлады ул. «Бу нинди чамасыз куалау?» Илһамия шаян итеп кашларын югары күтәрде. «Йомышыңны әйт тә кайтып кит дигән сүзме? Пожалуйста, муеныңа асылынучы юк әле». Мансур көлемсерәп куйды. Кыз моны күрмичә кала алмады. «Үзеңне әллә кемгә санама?» «Шаяртуларыгыз бигрәк бер катлы». «Нәрсә?» дип сорады Илһамия тиз генә. Аның күзләре ялтырап китте. «Гафу итегез». «Ярый әле гафу үтенә беләсең икән. Шулай да син, Мансур, все же неблагодарный кеше. Жизнь сине шундый уважает, синең өчен все готов сделать. Ә син аңа...» «Аңлап бетермим. Сезне Фазылҗан Җангирович җибәрдем әллә?» Сагайган, бөтен буыннары киеренке төс алган әз генә усал, әз генә зәһәр Илһамия ачы көлемсерәп, «Минем үз башымда бар, мине бала дип уйлама», диде. «Син жизньне шашар хәлгә җиткергәнсең, ул хурлыгыннан агу эчәргә әзер». «Ышанмыйм», диде Мансур тыныч кына. «Фазылҗан Җангирович андый кеше түгел. Кызып китеп,
Үз амбициясын һәр нәрсәдән өстен куя башлагач, коллегалары аңа аз гына кисәтү ясаганнар икән. Моның өчен агу ишмиләр, рәхмәт кенә әйтәләр. Мансур, не смейся! Жизнедән көләргә синең просто хакың юк. Ул синең учителең. И вообще... Минем кешедән көлә торган гадәтем юк. Фазылҗан Җангировичның сүз әйтмешли просто борчылган, зиһене таралган чагы. Суынгач, үз урынына утырыр. Сезгә дә җизнәкәегез өчен хәсрәт чигәргә нигез калмас. Кайчанга кадәр син мине сез дип үртәрсең икән? Ужасный человек. Между прочим, жизненең дә характеры нәкъ синеке төсле, казуистический. Апа да аңардан шуның өчен аерылды, диде Илһамия кинәт бөтенләй башка тонга күчеп, һәм үзе дә ничектер йомшарып китте. Неужели аңламыйсың? Аның белән бер өйдә туру миңа бик кыен. Бигрәк тә хәзер. Апа булмагач. Дөрес, минем комнатам отдельный, совершенно изолированный. Ләкин кешеләрнең әллә ни уйлаулары бар. Башка квартирага күчегез. Әйтүе генә ансат. Андый удобстволы квартираны миңа кем бирә? Начаррагында торып торырга була, диде Мансур. Кешегә салынып яшәгәнче. Белмим тагы. Юк, син мине бөтенләй кызганмыйсың. Син чёрствый кеше. Барлык хирургларда кансыз була икән. Кеше суючылар. Мансур урыныннан торды. Анда, больницада, Дилбәр ханым һаман түшәмгә карап ята торгандыр. Нәрсә турында уйлый икән бу минутта ул? Илһамиянең кеше суючылар дигән сүзе Мансурга бик каты тәэсир итте. Ул тиз генә тәмәке кабызды. Илһамия пошынмас Мансурны үртәрлек сүз таба алуына эшеннән сөенеп дәвам итте. Жизни әйтә, скандалны шул Мансур гына оештырды ди. Югыйсә ди, ул юләр хатын операция өстәленнән торып китәргә батырчылык итмәс иде. Доцентның операция ясавын ул үзенә честь итеп санарга тиеш иде ди. Ә сез үзегез нишләр идегез? Шундый хәлгә очрасагыз, дип сорады кинәт Мансур. Мине ширләшкә дип әйтмәкче буласыңмы? Диде Илһамия ике кулы белән йөзен каплап. Ужас! Йөзегезне капламагыз. Туры карап җавап бирегез. Көчегез җитмиме? Ә Сәлимова шул сорауга туры җавап биргән. Шуның өчен сез дә, җизнәгез дә аны юләр дисез. Илһамия бераз эндәшми торды. Аннары әкрен генә: Ул хатын сезгә ышанамы? Дип сорады. Ул минем операция ясавымны үтенде. Ә сез? Мин врач, диде Мансур, калганын аңлатып торуны кирәк санамыйча. Илһамия кинәт урыныннан сикереп торып, Мансур янына килде. Мансур, үтенәм, ясама син аңа операция. Баш тарт, авырган бул, бүтән бер кеше ясасын. Кемнәрегез бар анда? Юматшамы, Ивашинмы, Квиткомы, Гранинамы? Ул чагында Жизнигә: син Жизнине белмисең әле. Ул не прощает. Мансурның йөзе коточкыч үзгәрде. Сәлимованың яңадан алдау булмасмы дигән сүзләре кылт итеп исенә төште. Шак вон дип кычкырып җибәрмәде. Илһамия, диде Мансур тыелып. Сез азрак уйлыйсызмы? Кеше гомере белән уйнарга кем сезгә хокук бирде? Сез моның нәтиҗәсен күз алдыгызга китерәсезме? Илһамия дәшмәгәч, ачынып дәвам итте. Сез үзегез дә врач бит. Ничек сез бер уңайдан мине дә дуңгыз итмәкче буласызмы? Илһамия куркып читкә тайпылды. Мансур тагын тәмәке кабызды һәм Илһамиягә карамыйча гына: Аягыгызга киегез, идән салкын, диде. Син мине куасың. Илһамия кабаланып туфлиен кия башлады. Ә туфлие үч иткән төсле аягына сыймый иде. Шул чакта Гөлчәчәк йөгереп килеп керде дә, Фатихат тәйне күрмәгәч, кулындагы даруны Илһамиягә сузды. Мә апа, аптырау даруы. Эчегез. Илһамия тузынып кайтып китте. Фатихат тәй Мансур янына кереп, сөенүен яшермичә: Бу сандугач нигә булай бик тиз фаралдады әле? Дип сорады. Мансур кулын гына селтәде. Тәмәкесен тартып бетереп азрак тынычлангач, олы якка чыгып, анатомия атласы белән операция кулланмасын шкафтан алды да үз бүлмәсенә кереп укырга утырды.
Операция һөҗүм. Хәтерне яңартып алу һич кайчан зыян итми дигәннәр атаклы хирурглар. Мансур шактый озак утырды. Өйдәгеләр күптән инде йоклыйлар. Ниһаять, Мансур да китабын япты, аяк очларына гына басып, юыну бүлмәсенә чыкты. Һәйбәтләп юынды, аннары йокларга ятты. Мендәргә башын куюы булды, күзләре йомылды. Иртәнге сәгать 8-гә кадәр уянмыйча, төш күрмичә йоклады. Иртән бик яхшы ял итеп, күтәренке күңел белән торды. Физкультура ясады, тамагын әйбәтләп ныгытты. Аннары больницага китте. Сәгать 10-да ул инде резин перчаткалар кигән кулларын терсәктән бөккән, авызына маска бәйләткән килеш 1 минут кичекмичә операция өстәле янына килеп басты. Сәлимова бик тыныч ята иде. Мансур исәнләшкәч, ул елмаерга иткәндәй булып башын кагып алды. Операция өстәле турысында күләгә төшерми торган лампа кабынды. Аның йомшак ак яктысында бәләкәй генә тимер кыскычлар белән авыруның тиресенә беркетелгән ак җәймәләр арасында йод сөрткән тән күренә. Мансур бер генә секундка башын күтәреп, барысы да урыннарындамы дигәндәй иптәшләренә карап алды. Каршы якта аңа булышучы ассистенты Татьяна Степановна Гранина, янәшәсендә хирургларның уң куллары, операция сестрасы Наталья Владимировна, авыруның баш очында терапевт, аппаратлар янында янә бер врач. Барысы да Мансурга текәлгәннәр. Мансур аларга баш кагып алды. Бу аның башлыйбыз дигән боерыгы иде. Тып-тын. Тик йокыга киткән авыруның тигез сулышы ишетелә дә, өстәүчеккә куелган кораллар чыңы яңгырап ала. Күрше бүлмәдә электростерилизатор әкрен генә гөжли. Операция бүлмәсе ишеге башында больницадагы иң киеренке минутларны белдереп кызыл ут яна. Тавышланмагыз, операция бара. Ак чәчәкләр. Дүртенче бүлек. Әле күптән түгел генә шушы иркен кабинетта минлеге кимсетелүдән ярсып күкрәгән һәм аннары моңарчы һәр сүзенә баш иеп, ләббәйкә дип кенә торган сотрудникларының үзенә каршы әйтергә батырчылык итү кебек дөрфалыкларыннан шаккатып аптырап калган, дөресрәге куркып чигенгән Фазылҗан Яңгура бүген шул ук кабинетта арыслан тоткан сунарчы кебек тантана итә иде. Бу минутта аның кыяфәте генә ни тора, ул шатлыгыннан хәтта урынында тора алмый, кулларын уа һәм бары тик акылы моны дәрәҗәңә лаек түгел дип кисәткәч кенә арлы-бирле йөрүдән, кул уудан туктый, кесәсеннән яулык чыгарып, кулларын сөрткән була, аннары яңадан онтылып китеп, тагын шул ук хәрәкәтләрен кабатлый, тагын аңына килеп кул яулыгын ала иде. «Я, нәрсә килеп чыкты?» дип сорады ул, үзе ике кулын җәеп җибәреп иңбашларын җыерды. Аннары кайсы утырып, кайсы басып торган сотрудникларыннан карашын тиз генә Самуил Абрамовичка күчерде. «Я, атакай, бәлки сез әйтерсез?» Аның тавышында астыртын үч алу шатлыгы ташы иде. «Сез олы кеше, җаваплы кеше, сез шундый сак, һәр нәрсәнең артын алдын уйлап эш итүче атакай. Сез ничек моңа юл куйдыгыз, Партия олыларның акылын, яшьләрнең дәрте, энергиясе белән бәйләргә куша бит. Ә сез демагоглар коткысына бирелеп кырый сукмакка. Кая алып барды ул сукмак?» Ул болай да бөрешеп утырган Самуил Абрамовичның күзенә керердәй булып аңа таба муенын сузды. «Кеше үтердек, кеше, хурлык, оят, җинаят, җавапсызлыкның аръягы һәм шуны изге врач исеме, аның ак бүреге, ак халаты белән капламакчы буласызмы, атакай?» Ул Самуил Абрамовичның үз сүзләре белән үзен яра иде. Кайбер малай шалайлар шәхси интересларыннан чыгып, авырулар алдында
гыйльми җәмәгатьчелек алдында кафедра җитәкчесенең дәрәҗәсен, абруен җимермәкче булганнар иде. Куркуыннан кыты очкан авыруны кытыртып, аны операция өстәленнән торып китәргә мәҗбүр иттеләр. Сез моны ничек күрмәдегез? Атакай! Аннары үзләре җитәрлек компетенцияләре булмаган хәлдә операция ясаган булып, авыруны вакытыннан элек теге дөньяга озаттылар. Сез анда да, әйе, мин бөтен җаваплылыкны өстемә алып әйтәм. Ул кулы белән күкрәгенә суккалап алды. Әгәр сез аларны бу ахмаклыктан тыйган булсагыз, фаҗига дә булмас иде. Хатын бүген дә яшәр иде. 1-2 айдан терелеп, балалары янына кайтыр иде. Яшәр иде ул. Ә хәзер кара гүрдә. Балалары ятим. Җавапсызлык. Татьяна Степановна, сезгә дә исем китә, диде Яңгура Мансурга ассистентлык иткән хирургка. Сез аек акыллы, тәҗрибәле хирург. Улы башыгыз белән ничек шул малайларның кыткысына бирелдегез? Сез икеләтә җаваплы. Сез Таһировның кулыннан тотарга тиеш идегез. Әйе, мондый фаҗиганы берәү дә көтмәгән иде. Операция әйбәт кенә бара иде. Мансур аз гына да каушамыйча, икеләнмичә эшли иде. Аңа булышучылар да операциянең уңышлы очлануына шикләнмиләр иде. Кинәт авыруның бик тиз хәле китә, сулышы кысыла, кан басымы төшә башлады. Операцияны туктаттылар. Ашыгыч чаралар күрә башладылар, ләкин бер нәрсә дә ярдәм итмәде. Сәлимова операция өстәлендә җан бирде. Шуңа күрә Фазылҗан Яңгура хәзер ни әйтсә дә аныкы дөрес иде. Аңа берничек тә каршы килеп булмый иде. Аның болай гайрәт чәчүе, һичбер гаепсез Самуил Абрамовичны, Татьяна Степановнаны өркетергә тырышуы үтә ямьсез тәэсир калдырса да, Мансур авыз ачып каршы сүз әйтә алмады. Ул бары тик минут саен иңнәренә өелә барган авырлыкның биниһая басуын гына тойды. Ул гүя урындыгы ние белән бергә таш идәнгә, җиргә сеңә бара иде. Ләкин ул моның белән килешергә ашыкмады. Мине теләсә нәрсә дип гаепләргә мөмкин. Әмма җавапсыз караган дип гаепли алмыйсыз. Мин моңа җаваплы карадым. Ул чагында Сәлимованың үлеменә кем гаепле? Дип Мансурны бүлдерде Яңгура. Минем өстәлемдә булган хәл өчен мин генә гаепле. Самуил Абрамовичка, Татьяна Степановнага бәйләнмәгез. Сезнең мондый катлаулы эшкә алынырга хакыгыз юк иде. Анда төньякта теләсә ничек киссәгез дә сүз әйтүче булмаган күрәсең. Монда Казан, медицина үзәге. Мин дә сезне күреп җиткерә алмаганмын. Сез күзгә төтен җибәрергә устарып кайткансыз. Хәзер үзегез дә күрәсездер, ассистент булып кала алмыйсыз. Гади хирург булып калдыру-калдырмау мәсьәләсен шулай ук уйларга кирәк булыр. Яңгураның бу янаулары Мансурның вөҗдан газабы каршында бик кечкенә иде. Аның күз алдыннан Дилбәрнең кичке кояшының алсу нуры төшкән кайгылы сабыр йөзе китмәде. Ул Мансурга ышанды. Ул гомерен аның кулына тапшырды. Ә Мансур аның өметен аклый алмады. Монысы иң аянычы. Патологоанатом нәрсә генә әйтмәсен, бу хакыйкатьтән бер кая да китеп булмаячак. Киңәшмә әле бетмәгән булса да, Мансур кабинеттан чыкты. Башын аска иеп коридор буйлап китте. Баскычтан төшә башлады. Туктады. Яңадан күз алдына кызыл нурга манчылган кайгылы сабыр йөз килеп баса. Дилбәр әкрен генә елмая. Гүя, нишләттегез инде мине, Мансур, дип әйтә иде кебек. Киенеп урамга чыккач та, тышта караңгы булса да шул хәсрәтле алсу йөз Мансурның күз алдыннан китмәде. Аңа эссе иде. Ул пальто якасын шиште. Алай да сулыш алулары җиңеләймәде. Юк, мин гаепле түгел. Мин үз вөҗданым каршында иң рәхимсез судья алдында җавап бирергә тиешмен. Бу судьяның хөкем карары иң шәфкатьсез булырга тиеш. Әйе, шулай, бары тик шулай гына. Мансур шулай уйлана шашкан кеше төсле як-ягына карана кайтты. Ниндидер витрина алдында туктады. Көзгедән аңа күзләре эчкә баткан таныш булмаган олы бер кеше карап тора иде. Бу кеше берәүгә дә кирәкми иде. Ул ялгыз иде. Ялгызлык хисе элек тә Мансурны эзәрлекли иде. Хәзер бу хис түзә алмаслык әрнүгә әверелде. Кая барырга?
Кемгә күңелне бушатырга? Сөйлисе иде башта. Аннары, булсын иде хәзер Илмира. Ул Мансурны аңлар иде. Тагын кем аңлар иде? Бик ерактан, томан эченнән Гөлшәһидә шәүләсе калка. Ләкин ул ерактан гына карый, якын килми. Шулай да, әгәр ул хәзер Казанда булса, Мансур төн дип тормас иде. Аның янына барыр, барысын да сөйләр иде. Нәрсә сөйләр идем, дип кинәт үз-үзеннән сорады ул, һәм аптырап калды. Сөйләр сүзе юк лабаса. Фатихәттәй, Гөлчәчәк кайда? Дип сорады Мансур өйгә килеп керүе белән. Һәм каршына йөгереп чыккан кызын кочаклап, аңа бик сәер итеп карап тора башлады. Аның кыяфәте кеше куркытырлык иде. Фатихәттәйнең йөрәге жу итеп китте. Ул, «Шу, акылыңа кил!» дип кычкырам дигәндә, ишек шакыдылар. Аннан бик борчылган Татьяна Степановна килеп керде. 40-ка да җитмәгән бу ябык хатын хәзер 60 яшьлек карчык кебек карый. Соры күзләре зур булып ачылган. Сары чәче эшләпәсе астыннан тузгып чыккан. «Мансур Закирович, сез өйдә икәнсез!» диде гүя үз күзләренә ышанмыйча. «Сез шундый хәлдә чыгып киттегез!» Мансур кинәт артына борылды да йөзе белән ишеккә капланды. «Берни әйтмәгез, Татьяна Степановна, берни! Мин...» «Ир булыгыз, Мансур Закирович! Коелып төшәргә безнең хакыбыз юк!» Ул Мансурның кулыннан бүреген алып чөйгә элде. «Үз киемегезне салыгыз!» Бу кичтә Татьяна Степановна Таһировларда бик озак утырды. Ул әледән-әле бер фикерне кабатлады. «Көрәшергә кирәк, Мансур, чигенү, хурлык!» «Үгетләмәгез, мин барыбер үз-үземне гафу итәсем юк, Татьяна Степановна. Ул миңа ышанды. Ә мин...» Мансур күзләрен чытырдатып йомып, ыңгырашып куйды. Картларга Татьяна Степановна вакыйганы күп мәртәбәләр йомшартып сөйләп бирде. Үлем бетем бу семья өчен көн саен диярлек ишетелеп торганга, берсен дә ул хәтле тетрәтмәде. Бары тик Әбүзәр абзый гына операция өстәлендә авыруның үлеп калуы хирург өчен никадәр авыр булуын аңлый иде. Фатихәттәй чәй өлгертеп, барысын да олы якка чакырды. Мансурның да, Татьяна Степановнаның да тамагыннан аш үтмәде. Татьяна Степановна үз-үзен көчләп булса да бер стакан чәй эчте. Ә Мансур бары тик бал кашыгы белән чәен генә булгатып утырды. Ләкин ул стаканын күрә иде микән? Татьяна Степановна кайтыр алдыннан озата чыккан Әбүзәр абзыйга ни өчен борчылганлыгын әйтте. Күз колак булуны үтенде. Шуннан соң Әбүзәр абзый Мансурны кабинетына дәшеп алды да, аның белән диванга янәшә утырып, уң кулын егетнең иң башына салды. Шулай алар икесе дә байтак вакыт эндәшмичә, каядыр еракка карап утырдылар. «Кыен безнең эш», диде Әбүзәр абзый бераздан. «Юлыбыз такыр түгел. Чәчәкләр сибелмәгән. Сөенүдән күбрәк көенүе. Һәр көн шул хәл, һәр көн упкын кырыеннан барабыз. Һәр көн тауга менәргә туры килә. Бу, Мансур, минем сүзләр түгел. Моны гомерләрен медицинага багышлаган бик күп галимнәр әйткәннәр. Ләкин бу юлга безне берәү дә көчләп бастырмады. Без аны үзебез сайлап алдык. Чигенү дә, читкә китү дә юк безгә. Чылбырлап куелганга түгел, намусыбыз кушмаганга. Булар дәвәти билгеле хакыйкать. Студент чакта ук ишеткән идек. Студент чакта ишетәбез генә, ә соңыннан йөрәктән кичерәбез. Аерма җир белән күк. Ләкин буларны мин, Мансур, сиңа түгел, үземә сөйлим. Мансур гаҗәпләнеп аңа карады. Әйе, ялгыш әйтмәдем. Минем яшемә җиткәч, син дә шулай бер сөйләрсең әле. Әбүзәр абзый башын иеп аз гына уйланып утырды. Мин мондай хәлләрне, Мансур, сиңа караганда 1000 тапкыр күбрәк кичердем. Ләкин кичереп бетергәнем юк. Ул Әнисә Чибәркәева турында әрнеп сөйләде дә дәвам итте. Бу безнең гомер буе сузыла торган газабыбыз. Гомер буе без аны сыгылмый күтәреп барырга тиешбез. Кыенлыклар алдында врачның каушап калуы,
сығылып төшүе җинаят ул. Гафу ителми торган авыр җинаят. Алар аталы-уллы бу кичтә бик озак утырдылар. Аннары Мансур урыныннан торды. Рәхмәт, дәвәти. Миңа, Мансур, рәхмәт әйтер урын юк. Ләкин Татьяна Степановнага син баш ияргә тиеш. Ул ни әйтте? Дип сорады Мансур агарынып. Без врачлар, Мансур. Үзара үзең беләсең, ачык сөйләшәбез. Бу төндә профессор күзен йоммады. Аның ашыгыч эше юк иде. Ул Мансурны саклады. Әллә ничә тапкыр аның ишеге төбенә барып тыңлап торды. Тик Мансурның йоклаган тавышын ишеткәч кенә ул урынына барып ятты. Бу вакытта сәгать инде иртәнге 6-ны суга иде. Сәлимова үлгәннең 2нче көнендә үлемнең сәбәбен тикшерү буенча клиника патологы анатомик конференция булды. Барлык врачлар җыелды. Эчке тетрәү, газаплы төн Мансурны танымаслык итеп үзгәрткән иде. Ул кечкенә ак сакаллы, йомры гәүдәле патолог анатомның сүзләрен, хөкем карарын тыңлаган шикелле тыңлады. Патолог операциянең барлык кагыйдәләрне саклап ясалуын, үлемнең хирург гаебе аркасында түгел, бәлки йөрәк параличы сәбәпле булуын әйтте. Ләкин гаҗәп, бу нәтиҗә Мансурның хәлен аз гына да җиңеләйтмәде. Ул бары тик Татьяна Степановна алдына барып, аңа баш иде һәм борылып китеп барды. Көннәр бер-бер артлы үтә торды. Мансур эшкә йөрде, авыруларны карады. Ләкин һәр эшне нурлы, мәгънәле итә торган эчке дәрт аның күңелендә сүнгән яки сүнәр дәрәҗәгә җиткән иде. Яңгураның басымы аркасында аңа яңа операция бирмәделәр. Ул үзе дә моны дауламады. Чөнки бер нәрсәгә дә кулы бармады. Аны әйтерсең алмаштырдылар. Ул аска карап, канатларын салындырып йөрде. Татьяна Степановна гына түгел, бүтән иптәшләре дә аңа әйткәләп карадылар. Синең гаебең юк бит. Патолога анатомнан соң сине беркем дә гаепләргә базмаячак диделәр. Мансур аларга каршы берни әйтмәде. Һаман шулай сүлпән йөрүендә булды. Ниһаять, бер көнне Самуил Абрамович аны кабинетына чакырып алды. Ул аңа урындык тәкъдим итмәде, үзе урыныннан торып аның алдына килде. Буйга Мансурдан кечерәгрәк булганга, пләш башын кыйшайта төшеп, астан өскә карап, ачуланмыйча, дусларча гына әйтеп, «Атакаем, җитәр», диде. «Мин сезне аңлыйм. Үземнең баштан кичкән нәрсәләр. Врачлардан вөҗдан җәзасын татымаган кешеләр аздыр. Инде эшкә керешергә вакыт. Хирургның озак вакыт хискә бирелеп йөрергә хакы юк. Нервлары йомшарган хирург булудан туктый. Иртәгә рәхим итеп операциягә керешегез». «Булмый», диде Мансур әкрен генә. «Була», диде Самуил Абрамович, аңа сүзен әйтеп бетерергә ирек бирмичә. Һәм үз сүзенең катгыйлыгын белдертергә теләгәндәй, бармак буыннары белән өстәлгә сугып алды. «Бүген вакыт бар әле. Авырулар белән таныша торыгыз». Кичен Мансур өйгә лаякыл исереп кайтты. Таһировлар семьясында мондый көннәрдә түгел, бәйрәмнәрдә дә кызыл аракыдан башка эчемлек булмый торган иде. Бу семья өчен өйгә дөм исереп кайту гомердә булмаган, башка сыймый торган бер хәл иде. Ул арада Мансур ава-түнә кухняга чыкты. Нәрсәнедер аударды, нәрсәнедер төшереп ватты. «Эй, дошман, бөтен әйберебезне кыра инде», диде Фатихәттәй. Әбүзәр абзый кухняга чыга башлагач, Мәдинә ханым аны кулына ябышып туктатты. «Зинһар, туганый, исерек күзенә күренә-күрмә, сугарда үтерер». Фатихәттәй булып, Фатихәттәй дә шүрләде. Инде тавыш кубара, сугыша гына күрмәсен дип, өчесе дә ишек төбенә җыелып, ярыктан карап тора башладылар. Мансур башын кран астына куйган, салкын су агыза иде. Аннары сынын турайтты. Фатихәттәйнең савыт-саба сөртә торган сөлгесен алып, юеш чәч, юеш бит, суга чыланып беткән күлмәк белән караватына килеп утырды. Аннары кинәт кычкырып көләргә тотынды. Әллә инде Мансурның көлүеннән батырайып, әллә тәвәккәлләп, Фатихәттәй кухняга керде. Сөт савыты ватыкларын һәм идәнгә җәелгән сөтне күргәч, ярсып китте. «Эй, дошман! Нинди затлы сөт савытымны харап иткәнсең! Хәзер үк башыңны сугып ватам!»
Мансур һаман тыйыла алмыйча көлә иде. Котны алып, батан бакчасындагы аюлар кебек акырмәле, дип ачуланды тәмам батырайган Фатихәттәй. Исерек җанвар, Гөлчәчәгемне куркытырсың. Кайда ул? Кайда? Дип Мансур урыныннан торды. Фатихәттәй, Гөлчәчәк кайда? Миңа Гөлчәчәк кирәк. Ул минем бердән-берем. Мин аның өчен генә дөньяда яшим. Гөлчәчәк, кайда син? Ул чалыш-чылыш атлап бала йоклый торган бүлмәгә таба бара башлады. Фатихәттәй аның юлына аркылы төште. Кит, дошман, кит! Бала янына кертәмме соң? Ул Мансурның күкрәгеннән этте. Яхшылыкта кит моннан. Мансур күзләрен мөлтәйтеп, аңа бераз карап торды да, артка чигеп караватка утырды. Тагын юеш башын сөртә башлады. Фатихәттәй аның кулыннан савыт-саба тастымалын тартып алып, чиста сөлгә ташлады. Эчкәнсең икән, буеңа сеңдер, ахмак. Фатихәттәй, мин исерек, эчми исердем мин. Нишләргә белмәгәнгә. Кызганам мин аны. Ул миңа ышанды. Әнә ул, Фатихәттәй, әнә. Йөзенә кичке шәфәк нуры төшкән. Әнә иреннәре кыймылдый. Ул миңа нәрсәдер әйтмәкче. Ох! Мансур мендәренә капланды да, бик озак ыңгырашып ятты. Эй, балакай, балакай, диде Фатихәттәй аны кызганып. Синең гаебең менә, әҗәле җиткән булгандыр. Язмыштан узмыш юк. Иртән Мансур башының кытырып авыртуына уянды. Аякка баскач, чайкалып китеп егыла язды. Эшнең җаен белүчеләр махмурдан соң баш төзәтәләр. Мансур аптечкадан ниндидер дару алып капты. Аннары яхшылап юынды, өстәл янына утырды, 2 стакан бик кайнар куе чәй эчте. Нигә ашамыйсың? Дип сорады Фатихәттәй кырыгына. Ашыйсы килми, диде Мансур. Соңгы вакытта болай да аның борыны гына утырып калган иде. Фатихәттәй, диде ул уялып кына. Кичә мин бик әшәке кыландыммы? Сорап торган буласың, юньсез баш. Лаякыл кайтудан да әшәкеш бармы? Икенче шулай кайтсаң, өйгә дә кертмим. Милиция чакырам да туп-туры трезвительгә озаттырам. Аннары әдәм мәсхәрәсе итеп, баумын пычмагына сүрәтеңне ясап куярлар. Нинди затлы сөт савытымны ваттың. Дәвәтиләрне бик борчымадыммы? Юк, алар син байып кайткач шатландылар гына, диде Фатихәттәй мыскыллап. Мансур шыпырт кына эшкә китеп барды. Ләкин операция ясамады. Ул бары тик Самуил Абрамовичка кулларын гына күрсәтте. Куллары калтырый иде аның. Карт пляж башын бик озак селкеп торды да, әйбәт түгел бу, бөтенләй әйбәт түгел, диде. Эштән Мансур Юрий соңга калып кайтты. Ул Мәдинә апа белән Әбүзәр абзыйның күзләренә күренергә ояла иде. Ләкин вакыт соң булса да, дәвәтисе йокламый иде әле. Мансур чәй эчеп бетерүгә, ул аны кабинетына чакырды. Кайгыны аракы белән юып булуын мин аңламыйм, Мансур, диде профессор. Рюмкада кешеләр диңгездәгедән күбрәк баталар. Ташла син бу эшеңне. Әбүзәр абзый урыныннан торды. Бераз йөренеп алды. Мин менә һаман уйлап йөрим. Сәлимованың үлеме бик гыйбрәтле. Син бу кинәт булган параличның фаразан сәбәпләре турында уйламадыңмы? Бу дәвәти гаепне үз өстеңнән шудырырга юл эзләү булыр иде. Сине берәү дә ул юлга этәрми. Әмма сорау туган икән, аңа җавап табарга кирәк. Мансур авыз ачарга өлгермәде, Фатихәттәй кирип, коры гына тавыш белән: «Сандугач, телефонга», диде. «Өйдә юк, чыгып киткән дип әйт», диде Мансур. «Һәбәү, ник мине ялганчы итәсең? Бар, үзең ялганла. Минем үз гынахым да җитәрлек». Мансур урыныннан торды, алгы бүлмәгә чыкты һәм сөйләшмичә трубканы куйды.
Ак чәчәкләр. Бишенче бүлек. Берничә көн үткәннән соң Самуил Абрамович бик үтенеп һәм зинһарлап профессор Таһировны үз клиникасына консилиумга чакырды. Әбүзәр абзыйның эше бик тыгыз булса да, чакырган җиргә бармый калырга вөҗданы кушмады. Гадәтенчә, ул авыру кем дип сорамады. Кем генә булмасын, консилиум аның язмышын хәл итә. Профессор өчен иң элек шул ягы мөһим иде. Көндезге 12ләрдә ул инде клиникада иде. Аңардан кала тагын Казанның 5-6 атаклы медицина белгече, профессорлар чакырылган иде. Алар зур укымышлылар арасында гына була торганча, бер-берсенә тирән хөрмәт күрсәтешеп күрештеләр, хәл-әхвәл сораштылар, яңалыкларын уртаклаштылар. Яңгура иң актыктан килеп керде. Һәммәсе белән бик нәзакәтле итеп күрешеп чыкты. Борчулары өчен гафу үтенде. Күңелле генә итеп бер анекдот сөйләп алды. Аннары яңадан барысына да бер юлы баш иеп, «Хөрмәтле коллегалар, бәлки, эшкә керешергә рөхсәт итәрсез?» дип сорады. Кыска гына әйтеп, авыруның тарихы, кем булуы, ни өчен консилиум җыярга карар итүләре турында сөйләп бирде. Шунда ук рентген снимокларын, анализларны күрсәтте. Тышкы яктан һаман шул бер яңгура, үз-үзенә нык ышанган, башкалар алдында дәрәҗәсен, абруен тота белгән, профессорлар белән бер тактада басып торган кыю, җитез яңгура иде. Ләкин эштә аның бөтен пружиналары боргычланган һәм шуны башкаларга сиздермәс өчен һәрвакыт я ясалма елмаерга, я шаян тонга күчәргә, я тагын бүтәнчә йонын төсен алмаштырырга мәҗбүр иде. Карт патологоанатом аның карталарын бик нык бутап ташлады. Аның Мансурны аклавы бер үк вакытта коллегалары алдында яңгураны гаепләү булып яңгырады. Яңгура юләр дә сукырда түгел иде. Ул моны ачык күрде. Хәзер аңа ничек тә булса судан коры чыгарга, шул ук вакытта үзенең дәрәҗәсен төшермәскә, исеменә, абруена кимчелек китермәскә кирәк иде. Шунлыктан яңгура хәзер чак кына тәвәккәллек сораган эштән дә читкә китүне хәерлерәк күрде. Ләкин моны шулай эшләргә кирәк. Бу куркаклык яки качу булып килеп чыкмасын. Ул үзе консилиумга куеласы авыруга операция кирәклеген, бу операциянең шактый катлаулы, тәвәккәл булуын аңлый иде. Әмма операциянең уңышлы чыгуына өмет чамалы. Авыру бетеренгән, шире озакка сузылган, вакыт ычкындырылган. Шуның өстенә бу авыру Сәлимова яки аннан алда үлгән Шадрин гына түгел, республиканың зур белгече. Совмин председателе үзе 2 тапкыр шалтыратып бөтен чараларны күрегез дип үтенде. Аннары тагын кайдандыр шалтыратканнар. Бу кеше безнең академик Ландау, аның өчен башыгыз белән җавап бирәсез дигәннәр. Өлкә комитетыннан яңгураның үзе белән сөйләштеләр. Шуңа күрә консилиумның яңгура фикерен кире кагуы бик кирәк иде. Яңгура янәсе йөрәге сыкрап булса да дигәндәй авторитетлар теләгенә буйсыначак, аннары ни булса шул булсын, бу Казан Ландавы үләме каламы, анысы яңгура өчен мөһим түгел. Авыруны карагач, нәкъ яңгура көткәнчә фикерләр икегә бүленде. Күпчелек яңгурага каршы иде. Яңгура, мин мондый зур авторитетларның сүзенә колак салмыйча булдыра алмыйм дип әйтә башлаган гына иде. Профессор Таһиров аны бүлдереп, Фазылҗан Җангирович, авторитетлар артына алай тиз посмагыз әле, диде. Бу һәр вакытта да ышанычлы калкан була алмый. Монда терапия бер нәрсә дә бирмәячәк. Монда иң радикаль чаралар кирәк һәм аларны мөмкин кадәр тизрәк кулланырга кирәк. Мин тулысы белән Павел Дмитриевич ягында. Ул нык таза гәүдәле, шал сакаллы хирургка карап алды. Яңгураның өстенә кайнар су куйгандай булдылар. Ул Таһировның бөтен эшне бузуын аңлады. Терапевт башы белән. Соңыннан бүтәннәр кайтып китеп, кабинетта икәү генә калгач, Яңгура Таһировка булай диде. Рәхмәт сезгә, Әбүзәр Гиреевич. Коллегалар алдында сез мине күтәрдегез дә, канатландырдыгыз да. Аңламыйм,
диде һәр төрле хәйләләрдән ерак торган Әбүзәр абзый. Сездә бераз артистлык бар. Уйныйсыз. Яңгырак көлеп җибәрде дә ике кулын җәйде. Сез бигрәк мактыйсыз, Әбүзәр Гиреевич. Һәм шунда ук көрсенеп тә куйды. Юк, тормыш алай уйнарга ирек бирми әле. Артыннан 100 эт куып килгән чакта бүре булудан туктый диләрме әле? Ауга йөри башладыгызмыни? Дип көлемсерәде Әбүзәр абзый. Яңгыра бераз фикер җыеп утырды. Торып йөренеп алды. Әбүзәр Гиреевич, без бик дипломатичный сөйләшәбез түгелме? Миңа калса, сез миңа бик нык ачуланган булырга тиеш. Ни өчен? Ничек инде ни өчен? Дип кайтарып сорады Яңгыра. Бөтен Казан шаулый, ә сез ни өчен? Сезгә килешми булай белмәмешкә салыну, Әбүзәр Гиреевич. Турысын әйткәндә, бу күңелсез хәл миңа ошамый. Нокта куярга кирәк. Шулай да сез ачыграк әйтегез инде. Мин карт кеше. Кайбер нәрсәләрне онытуым мөмкин. Сезнең белән тәнкыйтьчеләр әйтмешли, конфликтка кергәнем юк шикелле. Диде Яңгыра иренен тешләп. Сүз сезнең турыда бармый. Мин үзем дә андый ахмаклыкны эшләмәс идем. Сезнең акылда аңа юл куймас иде. Бу яшьләр эше. Мәгънәсез бер очрак аркасында алар минем яхшы исемемә шактый ямсыз күләгә төшерделәр. Миңа шанмый башладылар. Күрдегезме, Самуил Абрамович нинди консилиум җыйган, диде Яңгыра, башына кинәт килгән бер уйга ябышып. Элек мондый гына авыруга консилиум җыеп та тормыйдыр идек. Диагнозы көн кебек ачык. Әгәр кеше гомерен саклап калу турында киңәш бара икән, моңа нигә хәтерегез кала, Фазылҗан? Кызганычка каршы, без кайчак үз-үзебезгә артык ышанып, киңәшмичә эш итеп ташлыйбыз. Анысы менә эшне пошыра. Гомумән алганда, әлбәттә киңәшергә кирәк. Ләкин безнең шартларда бу һәр даим мөмкин түгел бит. Менә без бүген сезнең ярты көнегезне алдык. Әгәр иртәгә дә, берсе көнгә дә шулай эшли башласак, сез үзегез үк моңа юл куймаячаксыз. Чөнки сезнең үзегезнең төп эшегез бар. Башкаларның да шулай. Монысы мәсьәләнең бер ягы гына. Икенче ягы, минемчә, иң мөһиме. Консилиумнарны еш җыю белән без врачларны үз алларына фикер йөртүдән, мөстәкыйль карар кабул итүдән, инициатива күрсәтүдән биздерәбез. Шулай түгелме? Алар шәхси җаваплылыкны онытачаклар, әйткәнне генә эшләргә өйрәнәчәкләр. Бу инде гариплек, медицинаны торгынлыкка илтү. Сезгә сер түгел бит. Безнең яшь белгечләребезнең сыйфат дәрәҗәсе соңгы 15-20 елда бик йомшарды. Мин хәтта әйтер идем, врачларны без вакландырдык. Күбрәк сан артыннан куабыз. Сез хаклы, диде профессор. Ләкин өлешчә генә. Туктагыз, әйтеп бетерим. Мин бит сезне бүлдермәдем. Сез кадрлар тәрбияләү кебек мактаулы эшне теге яки бу шәхеснең гомере белән санашмау исәбенә, икенче төрле әйткәндә, берсе өчен икенчесен корбан итү исәбенә башкармакчы буласыз бугай. Әйе, Фазылҗан, сезнең сүзләренең кабыгын ватсаң, нәкъ шул килеп чыга. Кызганыч, әгәр мине шулай аңлаган булсагыз, бик кызганыч, Әбүзәр Гиреевич. Күрәм, сез дә миннән шикләнә башлагансыз. Монысы инде үзе бөтенләй мәгънәсез шик. Мин бу турыда сезнең белән сөйләшергә дә теләмим. Бигайбә. Ә менә операцияне сузмаска кирәк, Фазылҗан. Хәзер көннәр түгел, сәгатьләр хәл итә. Хушыгыз. Яңгыра аны тышкы ишеккә кадәр озата чыкты. Профессор киенгән чагында ул аңардан Чалдаевка биргән хезмәтенең язмышы турында сорады. Әле кайтармадымыни? Дип гаҗәпләнде профессор. Иртәгә үк белешергә вәгъдә бирде. Берничә көннән соң Яңгураны Тютеев янына чакырдылар. Тютеевны аның бер-ике атна күргәне юк иде.
Әллә инде шешенгән, әллә тазара төшкән, йөзе кирпеч кебек кызыл, әйтерсең яңа гына мунчадан чыккан. Әллә гипертония үзендә. Утырыгыз, Фазылҗан Җангирович, диде ул аяк өсте торып күрешкәннән соң. Сүз озын булмас, сәгатегезгә карап тормаска мөмкин. Шикаятегезне тикшерү нәтиҗәсен әйтергә дип чакырткан идем. Онытмагансыздыр бит. Теге кем Сәлимова вакыйгасыннан соң. Яңгура эштән сискәнеп куйды. Ул теге вакытта кабинеттан дулап чыгып киткәннән соң Мансур Таһиров һәм аңа килеп кушылган Юматша Әхмәтшин, Татьяна Степановналар өстеннән язган зур шикаятен Самуил Абрамович киңәш иткәнчә үз кулы белән йыртып ташламады, бәлки Тютеевка китереп бирде. Хаклык сездә, Фазылҗан Җангирович. Минемчә, ул Мансур дигәнегез бер малакасос. Аны эшеннән алганда да ярар иде. Андыйларга юл куйсаң, түбәңә менеп утырырлар. Михальчук белән Бариевага ничек сыптырганыбызны ишеткәнсездер? Әйе. Яңгура сәламәтлек саклау министрының махсус приказы булуын, Алексей Лукич белән Маһирә ханымга ниндидер бер авыруның больницада им-томчылар даруын эчеп агуланып үлүе өчен шелтә бирелүен ишеткән иде. Солтанморатова профессор Таһировка да эләгәчәк әле дип мактанып сөйләнгән иде. Әмма хәзер Яңгураның үз хәле хәл. Башында алар кайгысы түгел иде. Сузмагыз, мин керешсез дә аңлыйм. Аңласагыз ярый, диде Тютеев. Гүя Яңгураның мыскыллы тонын бөтенләй сизмәгән төсле итеп. Замана, Фазылҗан Җангирович. Министр сезнең шикаятегезне кем бирде аңа? Дип тиз генә сорады Яңгура. Ничек кем? Мин? Сез? Яңгура тешләрен кысты. Үзегез хәл итәсе урында, әгәр минем генә көчем җитмәсә, әгәр аңа миннән алда җиткергән булсалар, ул сезгә яхшылап аңлатырга, төшендерергә кушты, Фазылҗан Җангирович. Яңгура Тютеевның сүзен рәтләп тыңламады. Ләкин үз гаризасының министр кулына эләгеп кире кагылуы, монысы аның өчен бик җитди һәм булып үткән хәлләрдән соң иң каты удар иде. Тютеев үзенекен сөйли бирде. Сезнең ише фән әһленә, сезнең кебек булай вакланырга, ләкин гафу итегез. Әгәр мин хәзерге сөкөндә сезгә дә айруча сизгер флюгер кирәк дип әйтсәм, һәм зинһар авырга алмагыз, Фазылҗан Җангирович. Миңа җитәкче урыннан күбрәк күренә. Дус иткәнгә генә әйтәм, хәзерге сөкөндә иске флюгерлар гына ярамый. Локаторлар кирәк хәзер. Лыгырдавык сез, Тютеев, дип чак әйтеп ташламады Яңгура. Урамга чыккач, Яңгура уйга калды. Ул гомер буе бөтен көчен, бөтен тырышлыгын начальствога ярашып яшәргә биргән. Кирәк чакта юмалый да, сыйпый да белгән, иң әшәке мәкердән дә тартынмаган Тютеевны акыллырак дип, бүгенге яңа шартларга ярашу юлларын да тапкандыр дип уйлаган иде. Яңгурага нәкъ әнә шундый, утта янмый, суда батмый торган, эшне үзе хәл итә торган булдыклы кешеләр кирәк иде. Ул үзе бер кайчан да көрәшнең алгы планына чыкмады, әмма һәр җирдә аның бармагы уйнады. Тютеевның профессор Таһировка күптәннән ачу саклап йөрүен белгәнгә, Мансурны аның улы булганы өчен генә дә акылга утырту чараларын табар дип көткән иде. Һәм ул үзенең бу исәбендә ялгышмады да. Тютеев Яңгураның үзеннән дә зуррак күсәк күтәреп, бер селтәнүдә Мансурны да, профессор Таһировны да бәреп төшерергә, һич булмаса, сиздертерлек итеп сугарга сикереп торган иде. Моның өчен бик шәп җай да бар иде шикелле. Ләкин Тютеевның флюгеры утыртты. Кыскасы, министрлыкта да, өлкә комитетында да кырт кисеп әйттеләр. Җитәр, талаш белән шөгыльләнмәгез, эшләгез, диделәр. Дөрес, бу кадәресен Тютеев сөйләмәде. Бөтен серне ачып салырга ул алай юләр түгел иде. Ләкин Яңгураны Тютеев тузан хәтле дә кызыксындырмады. Аңа күңелсез булып китте. Дөнья караңгылангандай булды. Башны иеп, бөтен көчкә чабып, Кремль стенасына барып бәреләсе килде аның.
ак чәчәкләр. Алтынчы бүлек. Больницада Әбүзәр абзый Чалдаевны күрә алмады. Икесенең дә бик мәшәкатьле көннәре булды. Каты авырулар күбәеп киткән иде. Кич белән эштән кайтышлый Габделкәрим үзе Таһировларга кирип чыкты. Бүрегенә, иңнәренә сыкы куелган, кирфекләрендә дә боз өреп бетмәгән иде. Әйдәгез, әйдә, тизрәк кайнар чәй ичегез, тәмам туңгансыз бит, диде профессор аны каршы алып. Чәйнең, белмим, мәйнең бәлки файдасы тияр иде, дип көлде Чалдаев күшеккән иреннәре белән. Менә сездән алган әйберне сезгә кайтарыйм дип кенә кергән идем. Рәхмәт, диде профессор Габделкәримнең кулыннан яңгураның сәхтиян тышлы кызыл папкасын алып. Мәдинә апа белән Фатиха әйтә чыгып кыстый башлагач, Чалдаев шишенеп олы якка узды. Гел яхшылык кына теләп йөрисең ахрысы, Габделкәрим, диде Фатиха әйтә. Самаварым да кайнаган, рәхим ит. Әбүзәр белән янәшә утыр. Шәйләр эчеп беткәннән соң Әбүзәр абзый яңгураның хезмәте турында белеште. Чалдаев көрсенеп алды. Язалмадым бит, Әбүзәр Гиреевич, диде ул урындык култыксасын озын бармаклары белән сыпыра-сыпыра. Шаяртмыйча гына сөйләгез әле, Габделкәрим. Ходай мине андый сәләттән тумас борын ук мәхрүм иткән, Әбүзәр абзый, дип ничектер хәсрәтле генә елмайды хирург. Язарга дип утырганмындыр. Күңел тартмады. Ничек инде? Кеше хезмәтен шул хәтле тотып та. Ни хәл итим? Фазылҗанның үзенә дә илһам килми дип берничә әйттем. Ул илһам шагыйрьләрдә дә алай еш кунак булмый дип үзе дә сузырга булышты. Мин дә бәлки бер талпын алмаммы дип көттем. Коллегага ярдәм итәсе килгән иде. Шулай да вакыт табарга кирәк иде, Габделкәрим. Хикмәт вакытта гына түгел, Әбүзәр абзый, диде Чалдаев уйланып кына. 5-10 бит язу язарлык кына вакыт табар идем. Минем вакыт кайберәүләрнеке кебек алай секундлап үлчәнми. Шунда ул Әбүзәр абзый өстәл кырыена куйган папканы сузылып кулына алды. Рецензиясе хәтта язылган, машинкада да суктырылган, тик кул куясы гына. Соң, диде профессор, язарга йөрәгегез җиткәч, кул куярга җитмәдемени? Алайык түгел, Әбүзәр абзый. Рецензияне яңгура абзаң үзе әзерләгән. Машинкада да үзе суктырган. Ул яктан бер мәшәкатьтә калдырмаган. Бу нинди шаяру? Мин Фазылҗанга рецензияне үзе язып куйган өчен үпкәләмәдем, Әбүзәр абзый. Мин андый четерекле кеше түгел. Фикерләребез туры килсә, тотар идем дә кул куяр идем. Шуннан, дип сорады профессор корыгына. Шуннан аптыраган инде. Фазылҗанның бу хезмәте бик үк җитди фәнни хезмәт түгел минемчә. Күбрәк сенсациягә корылган. Безнең көннәрдә үз-үзен хөрмәт итүче нинди врач ансат кына итеп, әйтик, рак проблемасын яки бүтән яман шишләр проблемасын хәл иттем дип әйтә ала икән. Китергән мисаллары мине дә, башкаларны да ышандырмый, онкологларны бигрәк тә. Мин алар белән махсус киңәштем. Фәнни дөреслек өчен генә булса да дип әйтик, яңгура китергән мисаллар компетентлы учреждениеләрдә эксперименталь тикшерүгә мохтаҗ. Яңгура тәкъдим итә торган аппарат исеме яңа булса да, медицинада күптән билгеле нәрсә. Мин Фазылҗанны җитди фәнни эшче итеп саныйм. Сез сөйләгән нәрсәләр минем башыма сыймый, Габделкәрим. Минем үземне дә нәкъ шул нәрсә аптыратты. Дөрес, аның игътибарга лаеклы фикерләре аз түгел. Әмма күп очракта нәрсә әйтергә теләгәнен тиз генә аңлап төшенеп булмый. Оговоркалар, цитаталар нык чуалткан, җибышынлык яшергән. Кыскасы, тыштан бик фәнни. Чалдаев башын чайкады. Мин аңламыйм, ни дип яңгурага новатор булып кыланырга кирәктер. Булган дәрәҗәсе, авторитеты җитмәгәнмени? Ярар, әйтик, мин ялгышам, ул хаклы ди. Ул чагында аңа хезмәтен нигә башта берәр фәнни журналда бастырмаска? Анда аның белгечләре утыра. Нәшрият редакторы ни белә?
Мин анда диссертациямны чыгарган идем. Әдәби редактор миңа шундый эшкәртү ясады, мин үз язганымны үзем аңламый башладым. Миңа калса, Фазылҗанның исәбе гади шахмат ходы. Ул хезмәтен сезгә бирә, сез миңа. Мин сезнең авторитетка таянып, укымыйча гына кул куям, китап басылып чыга. Рак проблемасы халыкны бик нык кызыксындырганга, бер юлы сенсация. Чалдаев сөйләгән чагында да, аннан соң да Әбүзәр абзый озак кына эндәшми утырды. Ул рак белән тилмерүчеләрнең терелер өчен әллә ниләр эшләргә әзер туруларын, бер нәрсәләрен дә кызганмауларын яхшы белә иде. Врач була торып кешеләрнең шушы иң тирән фаҗигасы белән уйнарга мөмкинме соң? Кайбер телләрдә, диде Чалдаев, врач дигән сүз колдун, сихерче дигән төшенчәне дә аңлата икән. Әмма 20нче гасырның 60нчы елларында, космос заманында, врачның колдун булып кылануы ахмаклык. Бу турыда тулы ышанычыгыз булса, шулай дип язарга кирәк иде. Чалдаев башын чайкады. Ни дип мин авырткан башыма тимер тарак алыйм, Әбүзәр абзый? Минем Мансур хәленә каласым килми. Мансур яшь әле. Аның шәкәшергә көче бар, ә минем комым кыела инде. Юк нәрсә сөйлисез, Габделкәрим. Нишләп юк нәрсә булсын, Әбүзәр абзый? Ялганчы булырга, халык алдарга теләмим. Үз эшемне намус белән башкарам. Буй җитмәс җирләргә үрелмим. Чөнки тәвәдән биек фил бар икәнен беләм. Барлы юклы 10 ел өмрем калган, шуны карчыгым белән тыныч кына үткәрәсем кили. Ә медицинаны кемнәр кулына бирәбез? Дип сорады Әбүзәр абзый кырыс кына. Без мәңге яшәмәбез бит. Ул турыда спорлашмыйм. Ләкин мин үз-үземә бик еш бер сорауны бирәм. Ни өчен мин кандидатскиемны 50 яшькә җиткәндә генә, анда да 1000 азап белән генә яклый алдым. Диссертациямны яклаган көнне мин 10 000нче операциямны ясадым. Ә сикереп атка менгән төсле докторлык дәрәҗәсенә сикереп менгән докторларның күбесе шул хәтле операция ясаганмы? Заманында актив булам дип тимер таракка мин бик яшь үрелдем. Һәм башым пеләш була язып калды. Чалдаевны озаткач, Әбүзәр абзый кабинетында байтак уйланып йөренде. Ул Габделкәрим Чалдаевны күптән 30 еллап белә, хөрмәт итә. Аны намуслы, эшкерсез кеше, үз-үзен аямый, бары тик авырулар өчен генә яшәүче врач дип саный иде. Аның тормыш көйсезлекләре дә профессорга билгеле иде. Аңа заманында кулыннан килгән кадәр ярдәм дә итте. Әйе, Габделкәрим Чалдаев ерак авылдан килгән мишәр малае. Бик кыйнала укыды. Казан медицина институтын тәмамлагач, башта авыл больницаларында, аннары Казанда эшләде. Ул үзен бик тиз өметле врач итеп күрсәтте. Финляндия компаниясе вакытында Кыр госпиталендә эшләп, нейрохирургия буенча бик күп материаллар җыеп алып кайтты. Аның бу материаллары кандидатлык диссертациясе өчен генә түгел, докторлыкка да җитәрлек иде. Ул баш сөяге һәм ми яраларын дәвалау буенча бик мөһим гыйльми хезмәтләр язды. Медицинада беренче булып баш сөягенең ватык урынына кую өчен плексиглаз кулланды. Ватан сугышы башлангач, аның давыллары Габделкәрим Чалдаевны да бетереп алды. Ул фронтка китте, чолганышта калды, әсирлеккә эләкте, качты, партизаннар отрядында булды. Сугыштан соң ул яңадан Казанга кайтты. Ләкин әсир булганы өчен аңа Казанда торырга рөхсәт итмәделәр. Элек эшләгән урынына алмадылар. Ул бөтен семьясы белән Татарстанның иң ерак бер тимер юл станциясендәге тимер юл больницасына эшкә китергә мәҗбүр булды. Еракта фәнни җитәкчесе булмаган хәлдә диярлек бөтен расходларын үзе күтәреп, 1000 бәла белән диссертациясын төгәлләде. Ләкин шуннан соң да аны еллар буенча тинтерәтеп йөрттеләр. Әле бер оппоненты, әле икенчесе иске исәп-хисапларны казып чыгара-чыгара тәгәрмәчкә таяк тыкты. Моны эшләү аларга ансат та иде. Әсирлектә йөргән кеше янәсе, ышанып бетеп булмый аңа. Бары тик заманалар үзгәреп, яңадан Казанга кайткач кына Чалдаев диссертациясын яклады. Әмма әле бүгендә частный квартирада яши. Ә аңа инде 55 яшь. Әйе, Әбүзәр абзый буларның барысын да белә иде. Ләкин шулай булса да, Чалдаевның бүгенге сүзләрен ул ышатып бетермәде. Әйе, ул аны аңлый, әмма аның белән килешеп бетә алмый иде.
Иртәрәк читкә китәсез түгелме, Габделкәрим дус? Тимер тарактан курка башлагансыз. Аңа калса, заманында безгә балта белән дә кизәнделәр. Ишек ачылган тавыш ишетелде. Мансур кайтты. Әбүзәр абзый аңа каршы чыкты. Ул Мансурның һаман күңелсез йөрүен күрә, ләкин адым сайын аны борчып торудан саклана иде. Теге консилиум үткәрелгән инженерга операция ясадыгызмы инде? Дип сорады профессор Мансур табын янына утыргач. Юк әле. Ник шул кадәр сузасыз? Фазылҗан Җангировичның терелүен көтәләр. Авырыймыни? Грипп. Әгәр аның чире тагын 60 көнгә сузылса, ни хәл итәсең? Мондый чакта әйтелә торган бер сүз бар, дәвәти. Начальство үзе белә. Профессор тирән шелтә белән башын селекте. Бу ахмак сүзләрне ахмакларның гына уйлап чыгаруы мөмкин. Медицинада андый нәрсә һич тә ярамый, һич тә. Моны белмиләрмени, дәвәти? Белә торып кул кушырып яту бигрәк тә начар. Ни дип авыз ачып утырасыз соң сез анда? Дип профессор кыза башлады. Кеше үлгәнне көтәсезме? Кайдан бу кадәр гамьсезлек? Мансур дәвәтисе булай каты бәрелер дип көтмәгән иде. Аның клиникасы түгел лабаса. Кайдан медицинага шул хәтле ваемсыз, пошмас кешеләр килеп тулган? Диде карт профессор ачынып. Аннары тиз генә коридорга чыкты, телефон трубкасын алды. Министрның үзен тоташтырыгыз әле. Рабига ханым, исәнмесез? Профессор Таһиров. Вакытлы-вакытсыз борчуым өчен гафу итегез. Менә эшләр булай тора, дип әрни хәлне аңлатып бирде. Фазылҗан Җангировичның авыруы озакка сузылуы мөмкин. Ләкин клиникада башка хирурглар да бар лабаса. Читтән дә чакырырга мөмкин. Әйе. Үтенәм, Рабига ханым. Төнне Мансур йокысыз диярлек үткәрде. Дәвәтисе аны гүя бер туктаусыз арыша, гамьсезлектә, пошмаслыкта гаепли иде. Иртән эшкә баргач, Юматшаны бер читкә чакырды да: "Әйдә Самуил Абрамович янына керәбез", диде. "Югыйсә күрәләтә җинаять ясыйбыз. Я безгә рөхсәт итсеннәр, я читтән кеше чакыртсыннар." "Дөрес", диде Юматша. "Мин үзем дә нәкъ шул фикер белән килгән идем." Алар туп-туры бүлек мөдире янына юнәлделәр. "Самуил Абрамович, без артык эндәшми тора алмыйбыз", диде Мансур. "Ивановның хәле көннән-көн начарлана бара. Операцияны кичектерү аны һәлакәткә илтә." Самуил Абрамович берсе озын һәм төз, икенчесе кыска һәм юантык бу ике егеткә 1 минут карап торды. Министр шалтыраткач, ул алар турында үзе дә уйлаган иде инде. Ул Яңгураның өенә шалтыратты. Фазылҗан урынында ята, температурасы 38-дән төшми диделәр. Самуил Абрамович трубканы куйды, йодрыгы белән маңгаен ышкырга тотынды. "Башымның чатнавына түзәр хәл юк", диде ул беркемгә дә карамыйча. "Самуил Абрамович, безгә, Юматша белән икебезгә рөхсәт итегез." "Яки Татьяна Степановнага", дип өстәде Юматша. Самуил Абрамович аларга пләш башын кыйшайта төшеп карап торды. Көрсенде. "Әгәр сүз минем үзем турында барса, 1 минут икеләнеп тормас идем. Кызганычка каршы, сүз икенче бер кеше турында бара. Булып узган хәлләрдән соң, бигрәк тә югары оешмалар әйтеп кисәтеп торганда", ул яңадан трубканы алып номер җыйды. "Павел Данилович, атака, исәнмесез?" "Әйе, тагын мин. Зинһар, коткарыгыз. Юк шул, һаман урында ята." Мансур белән Юматша бер-берсенә карашып алдылар. Павел Данилович аларның элекке укытучылары, Казанның атаклы хирургларыннан берсе. Күрәсең, ул риза булды. Самуил Абрамовичның йөзе яктырып китте, рәхмәт укыды. "Әйе, бу шартка мин риза. Менә алар үзләре дә каршымда солдатлар кебек үрә басып торалар. Рәхмәт, рәхмәт." Ул трубканы куйды. Яктырып киткән күзләре белән егетләргә карап алып, чак кына көлемсерәде. "Операция вакытында сезнең икегезнең ассистентлык итүен шарт итеп куйды. Барыгыз, авыруны иртәгә операциягә әзерли башласыннар."
Павел Данилович бераз соңрак керәчәк. Мансур белән Юматша бер-берсенә карашып алдылар. Шушындый хәлләрдән соң Павел Даниловичның аларны үзенә ассистентлыкка алуы гаҗәп зур шатлык иде. Ак чәчәкләр. Җиденче бүлек. Акъярга кайтып төшү белән үк Гөлшәһидәнең өстенә 1000 төрле мәшәкать өелде. Казанда чакта онытылып торган баш врач эшләре, дебет кредит, смета һәм түләү ведомости, утын, аш-су, кир юу, ремонт хәстәрләре кебек нәрсәләр яңадан аның башына тулды. Дарулар алып кайтырга кирәк, больница бакчасын куяннардан, кәҗәләрдән, тышканнардан саклау чараларын күрергә кирәк, авыруларны карарга кирәк. Җитмәсә, грипп эпидемиясе булу сәбәпле больница авырулар белән тулган. Гөлшәһидә аларны урнаштырырга урын таба алмыйча тәмам алҗып бетте. Элек тә ул Акъяр больницасының искелегенә, кысанлыгына бик борчыла иде. Шәһәрдәге зур больницадан соң мондагы тарлык аны аеруча әрнетте. Шуңа күрә кайткан көнне үк диярлек район оешмалары каршында яңа больница салу мәсьәләсен кискен рәвештә кабат куйды. Җитәр инде, еллар буе вәгъдә белән генә борып кайтармагыз диде. Ләкин яңа больница яңа бина гына түгел, аның янына рентген аппараты, лаборатория, телефон кирәк, электр белән дәвалау җиһазлары кирәк. Әлбәттә, Гөлшәһидә районның чамасын белә иде. Шуңа күрә министрга да язды. Акъяр колхозына өлкә комитеты секретары белән совмин председателе килгәнен ишеткәч, идарәгә чабып, аларны да больницага алып килеп күрсәтте. Менә карагыз, нинди шартларда эшлибез диде. Төзү материаллары даулады. Материалы булса, салу эшен җәмәгать тәртибендә дә оештырыр идек диде. Кайтуы белән аны җәмәгать эшләренә дә ныклап җиктеләр. Клубта, китапханәдә санитария, гигиена турында лекциялар укыды. Авыруларга өйдә ярдәм күрсәтү түгәрәгенең бүленеп торган эшен җайга салды. Сыер савучы ферма кызларын үз кулларына массаж һәм ванна ясарга өйрәтте. Звено, бригада җитәкчеләре өчен оештырылган политик уку түгәрәген алып баруны да яңадан аңа йөкләделәр. Хәтта үзешчәннәр түгәрәгенә дә чакырдылар. Кыскасы, Казандагы кебек күңел кичерешләренә шумарга түгел, тын алырга да вакыты калмады. Соңгы көннәрдә больницадан да чыкмады. Грипп белән авыручы механизатор Исмәтнең хәле бик авырайып китте. Бик күпләр кебек Исмәт тә гриппны аяк өсте генә уздырмакчы булган. Аңа кул селтәп караган. Ә хәзер 4нче көн инде ут эчендә саташып ята. Температурасы 40тан узган. Үч иткән кебек кофеин да беткән чак иде. Аны районнан алып кайтуларын Гөлшәһидә 4 күз белән көтте. Әхлетдин абзыйның да ат белән капкадан кайтып керүен күргәч, иңенә шәлгенә салып аңа каршы йөгереп чыкты. 5-10 минуттан ул Исмәткә кофеин белән камфора уколы ясады. Бераздан Исмәт тирән йокыга талды. Гөлшәһидә соңгы 4 тәүлектә беренче тапкыр урындыкка утырып, җиңел сулыш алды. Өенә Гөлшәһидә караңгы төшкәч кенә, тәмам карга батып, күчән кебек катып кайтты. Аның шәлен шишәрлектә хәле калмаган иде. Сәхип Җамал җиңгәсе аны баштан аяк карга чумган килеш ишек төбендә күргәч, 2 кулын чапты да тиз генә янына килеп шәлен шиште. Төймәләрен ычкындырды, киез итекләрен салдырды. Бичарам, ник ат җиктермәдең? Шундый буранда җәяү кайталармыни? Диде ул Гөлшәһидәне чын күңелдән кызганып. Гөлшәһидә идәндә эреп барган кар кисәкләренә карап торды да, кулларын җылы мичкә терәде һәм сызлавына түзә алмыйча шунда ук кире тартып алды. Күзләреннән яшь бәреп чыкты. Угала кулларыңны, диде Сәхип Җамал җиңгәсе. Ничә әйттем ки авыл бияләен. Юк бит, шәһәр пиршәткәсеннән йөргән буласың көязләнеп. Берничә минуттан бармакларының сызлавы туктады. Гөлшәһидә яңадан аларны җылы мичкә терәде. Бичаракаем, кулсыз калуың мөмкин бит. Атыгыз була торып. Әхлетдин бабай яңа гына районнан кайтты. Бик арыган иде, кызгандым, диде Гөлшәһидә.
Син барысында кызганасың, үзеңне кызганучы бармысың? Әнә Питәнә Якубның хатынын шундый салкында районга ук алып баргансың. Үзен генә җибәрсәң, район больницасын тапмас идемени? Гөлшәһидә кулларын мичкә бер терәп, бер алып, Питәнә Якуб хатыны Нурлыгаян апа турында уйлады. Казаннан кайтып төшкән көнне үк ул больницага килде. Тыным кысыла, йөткерәм дип зарланды. Андый гына нәрсәләрдән кем зарланмый? Гөлшәһидә аңа салкын тигәннән дарулар биреп кайтарды. Ләкин ул даруларның файдасы булмагач, ул аны больницага салырга мәҗбүр булды. Үзе тикшереп, үзе сынап белгән барлык дарулар белән дәвалап карады. Ләкин алайда файдасы күренмәде. Нурлыгаян һаман йөткерде, һаман күкрәге кысылудан зарланды. Шуннан Гөлшәһидә, борчылып, аны район больницасына рентгенга алып барды һәм авыруны рентгенолог белән бергә үзе карады. Үпкәләренең тамыр төпләре карала башлаган иде. Бик борчылып, районнан ук Казанга шалтыратты. Бәхеткә Әбүзәр абзый больницада туры килде. Ул онколог чакырырга киңәш итте. Шулай ук рак микәнни? Хәзер Гөлшәһидә түземсезлек белән белгечне көтә иде. Гөлшәһидә уйланып торган арада батист яулыгын колак артына кысып бәйләгән җиңел сөякле Сәхибҗамал җиңги олы як белән кече як арасында җил-җил йөреп табын әзерләргә кереште. Әле колагындагы тамчылы алкалары җим-җим итеп китә, әле бала итәкле чуар күлмәге җилфердәп кала, ак йон оекбаш кигән аяклары идәнгә тавыш-тынсыз басалар. Тышта баягыдан да яманрак булып буран кытыра. Җил тәрәзә капкачларын кайрып атарга теләгәндәй шакылдата, морҗада йылы-йылы сызгыра. Әйдә, хәзер теләгәнчә сызгыра, кытырына бирсен. Өй эче җылы, электр уты балкып яна. Сәхибҗамал җиңги өстәлгә шаулап торган самавар китереп куйды. Шәй эчтә, мич башына менеп ят, диде ул. Гөлшәһидә иркәләнеп башын чайкап алды. Хәзердән үк мич башына менеп ята башласам, картайгач нишләрмен икән җиңгәм, дип Сәхибҗамалны муеныннан кычып алды. Исмәт йоклап калды. Эй, шатланганымны белсәң иде, җиңгәм, диде Гөлшәһидә чәй эчкән чагында. Бу бит авыруның терелә башлавы инде. Һәм бераз тыңлап торгач, әллә җил басыла төште инде, дип сорады. Кичкә таба башланган буран алай тиз туктамый, диде Сәхибҗамал. Һәм тагын бер чынаяк чәй ясап Гөлшәһидәгә сузды. Эчеп җибәр әле тагын. Һәм Гөлшәһидәнең өстәл яныннан торып каядыр җыена башлавын күреп, «Бәрәш, син тагы кая бармакчы буласың?» дип сорады. Мондый төндә яхшы кешенең эте дә урамга чыкмый. Көнбагыш Нигъмәтҗан абзыйның хәле авыр дип әйткәннәр иде. Кем әйтте? Чакыра килгәннәр идемени? Чакыруын чакырмадылар да. Барып хәлен белим. Иртән барырсың, ул бит җәһәннәм тишегендә тора. Иртәнгә хәтле тормавы мөмкин аның. Актык минутында врач килмәде дип рәнҗеп калмасын инде. Барыбер әҗәл даруың юк бит, диде ни әйтергә белмәгән Сәхибҗамал җиңги. Булмаса да барым, җиңгәм. Бәлки, күңеленә аз гына җиңелрәк булып китәр. Кеше бит ул. Сәхибҗамал җиңги күрсенеп куйды. Мич башыннан җылы киез итекләрен алып Гөлшәһидәгә бирде. Аннары шәле белән бияләйләрен дә сузды. Әллә үзем озата барыммы, җаным? Бик ерак бит, адаша күрмә. Гөлшәһидә каршы килгәч, ичмасам кайтканда берәрсе озата килсен үзеңне. Нифтедәге малайлары кайткан дип ишеттем, диде. Тышка чыккач, капка баганасына сөялеп, Гөлшәһидә бермәл аптырап басып торды. Кытырынган буранда берни күренми иде. Бая юл әзрәк беленә иде әле. Хәзер бөтен җирдә кар көртләре генә. Күзләре караңгыга ияләшә төшкәч, Гөлшәһидә карга бата шума юлга чыгып, җилгә ян белән борылып, утлары беленер-беленмәс кенә шәйләнгән урам буйлап китте. Берничә урында буран урам аркылы шундый биек көртләр өйгән. Гөлшәһидә аларны көч-хәл белән генә йырып чыгалды. Киез итекләре, бияләйләре эченә кар тулды. Ләкин аштан соң ул өшмәде. Киресенчә, аңа эссе булып китте. Ниһаять, ул Нигъмәтҗан абзыйларның тәрәзә капкачын шакыды. Тәрәзә ярыгыннан ут күренә иде. Этәрә башлады. Аннары капка артында ир кеше тавышы ишетелде. «Кем ул?» «Мин, доктор», диде Гөлшәһидә. Өй алдында Гөлшәһидә өстендәге аякларындагы карны каккалый, Нигъмәтҗан абзыйның хәле ничек дип сорады. Әтисе кебек сары чәчле, киң, таза җилкәле егет
аңа астан гына карап, «Ята», диде. Доктор килүгә ул аз гына да шатланмады шикелле. Аның каравы, Нигъмәтҗан абзый үзе Гөлшәһидәне күргәч, елап ук җибәрде. «Килерсең дип көткән идем шул. Рәхмәт, кызым», диде әкрен тавыш белән. «Бүгенге төнне үткәрә алсам, шаят терелермен дип өметләнәм әле. Син килгәч, әйе...» Гөлшәһидә аңа дару эчерде, укол кадады. Байтак вакыт аның янында утырды. Авыру ишек төбендәге караватта ята. Салкын, караңгы гына ут яна. Мич кырыенда салам өстендә чуар бозау. Киленнәре белән оныклары барысы да түр якта. Малае да шунда кереп китте. Берсе дә чыгып карамады. Әтиләреннән туйганнар, дип әрнеп уйлады Гөлшәһидә. Ә картның күп булса берничә сәгатьлек гомере калган. «Хәзер күкрәкләрем тәмам ачылып киткәндәй булды», диде авыру докторга рәхмәт укып. «Сулыш алуларым да җиңеләйде иде. Иртәгә инде боерган булса, больницаңа алырсың мине. Хәзер сеңелем кайтсаң да ярый. Тәмам хәл керде үземә. Югыйсә, әҗәлем җитте дип тора идем». Гөлшәһидә аңа тыныч төн теләде. «Иртән тагын килермен», диде. Авыру аңа мең рәхмәт укып калды. Ә җирән егет Гөлшәһидәнең юри кычкырып саубуллашуына да карамастан, хәтта озата да чыкмады. Гөлшәһидә карга батып кайтып кергәндә, Сәхибҗамал җиңги йокламыйча ут йотып утыра иде. Гөлшәһидәне исән-сау күргәч, эй шатланды, эй сөенде. Нинди генә сүзләр белән иркәләмәде. «Бик арыдым, җиңгәм, йоклыйсым килә», диде Гөлшәһидә һәм утырган җирендә үк йоклап китте. Иртә белән көнбагыш Нигъмәтҗанның үлгәнлеген әйттеләр. Ә 2 көннән соң Казаннан онколог килде һәм Нурлыгаян апаны карагач, башын селкеп куйды. «Шул каһәр суккан. Казанга операциягә озатырга кирәк, Гөлшәһидә ханым. Кичекмәстән». Авыруның үзенә әлбәттә дөресен әйтмәделәр, әмма иренә турысын аңлаттылар. 52ләр тирәсендәге Якуб абзый бу шомлы хәбәрне ишеткәч телсез калды. Ышанып та бетмәде. Алай сырхаулап та йөрмәде бит. Кем йөткерми дә кемнең тыны кысылмый. Ниһаять, ул аңлады ахрысы. «Сезнең сүзне, Гөлшәһидә сеңел, тыңламый булдыра алмыйм. Казаннан килгән иптәш тә әйткәч, кайчан юлга чыгарга? Иртәгә үк кирәк булыр, Якуб абзый. Бер үк Нурлыгаян апаның үзенә зинһар әйтә күрмәгез. Операция кирәклеген без дә әйтербез. Сез дә җайлап кына әйтерсез, яме? Казанда аны иң яхшы врачлар караячак. Үзем барысына хатлар язармын». Гөлшәһидә укудан кайткач, Акъяр больницасына 2 кеше бик еш килеп йөри башлады. Аларның берсе былтыр гына университетны тәмамлап Акъярга эшкә җибәрелгән мәктәп директоры, икенчесе район партия оешмасының 2нче секретаре иде. Билгеле инде, бу яшь, таза, чибәр егетләрне больницага тән чире китерми, бәлки Гөлшәһидә үзе тарта иде. Хәер, моны алар үзләре дә яшермәделәр. Гөлшәһидә үзе дә кайчак, әллә шушы икенең береме дип уйлаштыргалый башлады. Ни әйтсәң дә, гомер уза бит. Күпме көтәргә, кемне көтәргә, кайдан көтәргә мөмкин? Хәзер бит аның инде уйдырма булса да, Федосеевдан булса да, кайдадыр караңгы төндә яктырып торган өмет тәрәзәсе дә юк. Җитмәсә, Сәхибҗамал җиңгәсе гел колагы итен ашап тора. Чәчәк кебек вакытыңны ялгыз үткәреп, ник нурлы йөзеңне булай саргайтасың, җаным? Картайгач кемгә кирәгең бар синең? Яшьлектә пар күгәрчен кебек гөрләшеп тормагач, соңыннан нәрсәсе сагынып сөйләргә кала аның? Гөлшәһидә аның хаклы икәнен аңлый. Бик аңлый да. Ул таңнар атканчы пышык-пышык елый. Кайчак елый да алмый. Бозга үрелгәндәй катып ята. Мондый минутларда аның җаны өшеп китә. Ул бит кыз түгел инде. Хатын башы белән кызларча сөйгән була. Бу үзеңне иң мәрхәмәтсез, иң шәфкатьсез рәвештә алдау түгелме соң? Аның бүгенге хисләре үткән-беткән беренче мәхәббәтнең күләгәсе генә бит.
Ә ул шул күләгә белән тилерә. Әмма табигаты белән елак булмаганга, ул еш кына җырларга керешә. Башта үз-үзен юаткандай, сызлама, әрнемә дигән сүзләрне генә кабатлый. Аннары шушы сүзләр янына мәрҗәннәр кебек икенчеләре килеп кушыла. Көйнең аерым кисәкләре күңелдә чыңлый башлый. Берничә көннән соң инде ул авыз эченнән аерым юлларны кабатлап йөрергә тотына. Юл янына юл килеп өстәлә. Әлбәттә, көй җыр чыгарам дип Гөлшәһидәнең исенә дә килми. Ләкин бер көнне, кичкырын җылы кар яуган чагында, Акъяр урамы буйлап өенә кайтып килгәндә, мәйдан уртасындагы багана башына беркетелгән радио бөтен авылга яңгыратып Гөлшәһидә җырын тапшырабыз дип әйткәч, ул шып туктады. Котлары очты. Әллә минем турыда бәет чыгарганнармы дип уйлап алды. Ләкин бу бәет түгел иде. Аның үзе чыгарган моңлы җырын бөтен Акъярга яңгыратып җырлап җибәрделәр. Кем башкаруында әйттеләр бугай. Каушавыннан Гөлшәһидә ишетми калды. Сызлама, әрнемә юксынып йөрәгем. Сагынып, саргаеп өзелмә үзәгем. Мәхәббәт бер генә, килми ул гел генә, карлыгач шикелле кичекми һәр язда. Ак күңел, пак күңел, бу кадәр ярсыма, тилереп, шашынып дөньяны тарсынма. Таң әле атмаган, кыш әле узмаган, кар ява Акъярда, кар ява Акъярда. Син чыда барсына, сөюең хакына. Ул килер, баш ияр бер заман каршыңда. Хәзергә белми ул, хәзергә күрми ул янганың, көйгәнең гел аның утында. Җил исә тын гына, ай йөзе моң гына, күңелдә ул гына, йөрәктә ул гына. Күр әнә, төн үтә, күр әнә, яз җитә. Шау килеп боз ага, Акъярым суында. Үз күңелеңдәге уй кичерешләрнең җыр булып әйләнеп кайтуы бер гаҗәп икән. Җыр Гөлшәһидәгә шул хәтле көчле тәэсир итте. Ике күзеннән кайнар яшь атылып чыкты. Өенә ничек кайтып керүен дә белмәде. Җиңнәрен сызганып, табагач белән табаларын алмаш-тилмәш уйнатып, кызу янган мич каршында коймак пешерүче Сәхипҗамал Гөлшәһидәнең кайтып керүенә сөенеп, «Эй, яхшы кешесең дә икән, Гөлшәһидә җаным», диде. «Кайнар коймакка гына кайтып җиттең». Һәм Гөлшәһидәгә бер карап алгач, «Бәрәч, ни булды әле сиңа?» дип кычкырып җибәрде. Ә Гөлшәһидә шәлен дә чишмичә, пальтосын да салмыйча өстәлгә капланды да үкси-үкси елый башлады. Берәрсе үлгән ахрысы, дип уйлап алды Сәхипҗамал җиңги. Соңыннан, тынычлангач, карашын каядыр самавыр башындагы чәйнектән уңгарак юнәлтеп, Гөлшәһидә бик озак уйланып утырды. Күз алдында кышкы Казан урамы, якты тәрәзә, тәрәзәдә Мансур белән Илһамия шәүләсе. Еш кына Гөлшәһидә үз-үзенә шундый сорау бирә торган иде. Кай ягы белән бу Мансур аны үзенә булай тарта? Нинди сихри көч бар аңарда? Матурлыгы, батырлыгы Гөлшәһидәне әсир иткәнме? Шуннан Гөлшәһидәнең күңелендә өермә башлана. Хәтер чыңгылыннан истәлекләр калка, Казанка буе, бөтерелеп торган упкын, Мансурның күз дә йоммыйча шул упкынга сикерүе. Аннары кайдадыр, ниндидер бер походта булган бер күренеш. Гөлшәһидә җайсыз басып аягын каймыктырган иде. Мансур аны машинага кадәр күтәреп алып кайтты. Икенче бер вакытта, урманнан кайткан чагында, алар яңгырга эләктеләр. Бу аяз көндә көтмәгәндә башланып киткән көчле яңгыр иде. Ә Гөлшәһидәнең аягында студент акчасына яңа гына сатып алган босоножкалар. Ул аларны кызганды, салып сумкасына яшерде. Мансурның аягында исә иске сандалетка иде. Ләкин Гөлшәһидәгә пар булсын дип, ул да сандалеткаларын салды. Аннары алар, икәү бер плащны ябынып, Бауман урамы буйлап, ялан аяк кайттылар. Мансур гадәттә ярым спортчы формасында йөри иде. Кайсыдыр бәйрәм кичәсенә ул өр-яңа кара костюм киеп килде. Бик күп кызлар аңа беренче тапкыр күргәндәй күз ата башладылар. Озын, төз буйлы, якты һәм кыю йөзле,
Башкортларныкына тартым тере кара күзле егет сокланырлык иде шул. Әй, ул көнне Гөлшәһидәнең көнләшкәне, Мансур бүтән кызлар белән биегәндә йөрәге әрнүләре, һәм киресенчә, Мансур аның белән биегәндә түбәсе күккә тиюләре. Син башкалар белән биемә, Мансур, яме? Диде Гөлшәһидә кызарып. Чынында бу мәхәббәт серен ачу иде. Соңыннан Гөлшәһидәнең үзенең дә бу саксызлыгыннан коты очты. Ләкин Мансур аның сүзен тыңлады. Кичәдән кайтканда караңгы тыкрыкта аларга кепкаларын күзләренә үк төшереп кигән ике кеше бәйләнә башлады. Гөлшәһидә бик курыкты. Аннары ни булганын белми дә калды. Хулиганнарның берсе бер якка, икенчесе икенче якка очты. Тизрәк качыйк, диде Гөлшәһидә Мансурның беләгенә ябышып. Мансур йодрыкларына карады да көлемсерәде. Яңадан бәйләнмиләр алар, курыкма. Соңыннан Гөлшәһидә Мансур белән кая барса да курыкмый торган булды. Әйе, Мансурның яраттыра торган сыйфатлары аз түгел иде. Ләкин шуның белән бергә ул хатын кыз күңелен биздерерлек, суытырлык эшләрне дә аз эшләмәде бит. Аларның берсен генә искә төшергәндә дә Гөлшәһидә кайнар утка ташлангандай була иде. Хәзер инде бигрәк тә баласы да бар. Илһамия белән дә чуала. Шуңа да карамастан Гөлшәһидә Мансурны ярата икән, бу акылга сыймый торган тилелек түгелме? Башкалар да шулай ярата алалар микән? Әллә бу Гөлшәһидәнең җан сукырлыгы гынамы? Хәер, Мансурны яманларга, аңа рәнҗергә яки үпкәләргә аның ни хакы бар? Мансур аңа бер вакытта да сөям димәде, вәгъдәләр биреп алдамады бит. Киресенчә, ул аңардан качты. Бәлки, аның ашыгыч рәвештә төньякка китеп баруы да Гөлшәһидәне үзеннән коткару өчен булгандыр. Инде Гөлшәһидә шуны да аңламый икән. Хатын-кыз горурлыгы, нәфрәт, кимсенү, гәрләнү, җан бизү, үч кайтару һәм бүтән шуның ише тойгылар аны үзгәртергә тиеш иде лабаса. Ә ул райком секретарына да, мәктәп директорына да турысын әйтте. Башканы эзләгез, диде. Әллә биргән вәгъдәң бармы? Дип төпшенде Сәхибҗамал апа. Гөлшәһидәнең мондый тернәкле егетләрне кире буруын бердә яратмыйча. Юк, вәгъдә биргән кешем дә юк, көткән кешем дә юк, диде Гөлшәһидә аңа каршы, керфекләрен түбән төшереп. Бер көнне Гөлшәһидәгә почтадан зур гына пакет китереп тоттырдылар. Таныш язуны күргәч, Гөлшәһидәнең йөрәге сикереп куйды. Менә Хәйдәр абый онытмаган. Пакет эченнән өстенә 3-4 дип куйган дәфтәрләр һәм хат килеп чыкты. Хәйдәр Андрей Андреевич Балашовның һәм үзенең күптән инде терелеп больницадан чыгуларын, хәзер ярыйсы гына таза йөрүләрен, Николай Максимовичның инде театрда уйный башлавын язган иде. Шунда ук доцент Яңгура белән хирург Мансур Таһировның да исемнәрен телгә алган иде. Гөлшәһидә чак кына кызарды. Яңгура белән машинада йөрүләре, театрда, ресторанда утырулары, саубуллашканда Яңгураның аның күзенә карарга тырышулары, кулын тиз генә ычкындырмаулары ничектер бик ачык булып күз алдыннан үтеп китте. Ләкин шунысы гаҗәбрәк. Казаннан кайткач, Гөлшәһидә Фазылҗанны рәтләп исенә дә төшермәде. Ул кыйммәтле булса да, кирәге булмаган әйбер кебек онтыла башлаган иде. Ә менә Мансурны онытырга теләп тә оныта алмый иде. Ак чәчәкләр. Сигезенче бүлек. Өенә кайтып тамагын туйдырганнан, Сәхибҗамал җиңгәсенә өй эшләренә әзрәк булышканнан соң, Гөлшәһидә өстәл лампасын кабызды да, иңенә җылы шәл салып, Зиннуровның 3нче дәфтәрен укырга утырды. Күңеле шунда ук Казан больницасына очты. Әбүзәр абзый, Маһирә ханым, Диләфрүз, Сахалин барысы да янда гына. Безнең палатаның бер койкасындагы авырулар
һаман алмашынып торалар. Атна-ун көндә я бөтенләй чыгып китәләр, я бүтән палаталарга күчерәләр. Бу алмашынып тору безнең ише түшәккә кадакланган кешеләр өчен бик әйбәт. Һәр яңа кеше безнең палатага тормышның ниндидер яңа бер ягын алып килә. Кайчак гаҗәп нәрсәләр ишетәсең. Сирәк очрый торган характерлар күз алдыннан ялтырап үтеп китә. Билгеле, сәламәт чакта син аларны күбрәк күрәсең. Ләкин тормыш муллыгы, тәэсиратлар күплеге, аларның тиз алмашынуы синең игътибарыңны тарката. Син гөлбакчага кергән кеше кайсы чәчәккә карарга белмәгән кебек, күп вакытта бөтен уй-фикереңне бер төенгә туплый алмый каласың. Күп нәрсәне мәңгегә югалтасың. Биредә, больницада сиңа бер нәрсә дә комачауламый. Син бер генә дулкында, бер генә юнәлештә эшлисең кебек. Син гүя пыяла калфак эчендә. Берәр яры ашыгасың да, соңга каласың да юк. Күзәттә күзәт. Ханзафаровтан соң безнең палатага Пәриев дигән кызык фамилияле, урта яшьләрдәге бер татарны салдылар. Авыл җирләрендә капиталь төзелешләр алып бара торган бер оешманың уртакул җитәкчеләреннән икән. Белмидер идем, моның шулай ук зур гына әһәмияте бар икән. Алда калкан, артта калкан, ике уртада син, ягъни уртакул җитәкче балык кебек йөзәсең, диде ул. Югарыда давыл булса, өлкән җитәкче башына төшә. Түбәндә булса, материаль җавап бирүчегә. Мәсәлән, безнең оешмада гына да өстән һәм астан очкан абзыйларның исәбе-хисабы юк. Ә Пәриев, әйтергә кирәк, Иван Иванович заманында да, Мәрдәнша абзый заманында да яши бирә. Аның белән ачыктан-ачык сөйләшү булай башланып китте. Бер кичне Любимов моңа озак кына карап ятты да: "Пәридус, хәзер без барыбыз да Алла каршындагы кешеләр", диде. "Милициядә, прокуратурада, бюрода, шелтә-мазарда юк безгә. Кулыңны күкрәгеңә куеп, дөресен генә әйт әле. Үз гомереңдә күп урладыңмы? Сулга күп очырдыңмы?" Пәриев караватына аякларын салындырып утырган килеш кит-кит көлде дә башын чайкап куйды. "Николай Максимович, җаным", диде. "Синең бүтән бер хатын янында кунак булганнан соң кайтып, хатыныңа чат дөресен генә сөйләп биргәнең бармы? Әгәр мин хәзер шушы палатада булмыйча гүрдә ятсам, минем яныма мөнкир-нәнкир килеп, миңа шул сорауны бирсә, аларга да мин чын дөресен генә әйтмәс идем. Вдруг әйтик, Алла белән борчак пешмәс маневр ясарга кирәк булыр. Дурак кына ул үзе утырган ботакны чаба. Һәр очракта кулыңда кәгазь, документ булсын. Безнең бер агаяне әйтә торган иде. Актык чиктә кабер туфрагын күтәреп чыгып була, әмма яхшы кәгазь астыннан шайтан үзе дә чыга алмый. Мин үз гомеремдә бик күп кешеләрне пешердем. Ләкин кул җылыткан өчен түгел, бәлки тиешенчә оештыра, җайлый, каплый белмәгән өчен. Бер мисал сөйлим. Зур Идел төзелгән елларда безнең оешмага су баса торган урыннардан байтак кына авылларны күчерергә туры килде. Әйтик, торак йортны күчергән өчен фәлән хәтле сума түләнә, мунча, келәт, каралты мазар өчен кимрәк. Бер вакытны тикшерәм, барлык иске мунчалар, барлык каралты келәтләр торак йорт булып беткән. Кәгазьдә билгеле. Ә Идел буенда кайсыгызның 5-6 йөз йортлы авыллар күргәне бар? Пуштәк кенә ревизия, ибарысы да ачыла да китә. Фәлән хәтле йорт дигәнсез икән кәгазьдә. Авылында да шулай күренсен. Мунчадан, келәттән йорт чыкмый икән, яңасын салып бир. Ширегән иде, сүткәч кырырлык булмады, дип акыт төзү. Хуҗадан да кайыр, казнадан да. Хуҗа дурак түгел ул. Әгәр аңа иске акча белән әйткәндә 30-40 меңлек йортны 15-20гә салып бирәсең икән, ул синең белән уртак тел таба. Соңыннан, пожалуйста, дәүләт комиссиясе дисәң, дәүләт комиссиясе, совконтроль дисәң, анысы рәхим итсен. Әле рәхмәт әйтеп китәчәкләр. Шулай булды да. Ул елларда без күчергән авылларның рәсемнәрен газета сайын басып чыгардылар. Менә шулай ул, кадерле Николай Максимович. Шума эшлисез икән? Диде артист исе китеп. Мондый бәя Пәриевнең күңеленә хуш килде ахрысы. Каш сикертеп куйды да: "Ул сезнең театрда гына барлык карталарны ачып сөйләшәләр", диде.
Әллә театрга да йөрисезме? Дип сорады Николай Максимович. Бу караватта гомердә бер театрга бармаган кеше дә яткан иде. Юк, мин ара-тирә баргалыйм. Бая сез әйткәнчә, Алла каршындагы кешеләр булгач, мин дә сезнең театр турында бер сүз әйтим, диде Пәриев көлеп. Эшләр сезнең театрда күрсәтелгәнчә генә барса, чын жуликлар озак яшәр әле, Николай Максимович. Сез бит аларның күбеген генә өреп шартлатасыз. Ә күбек шартлар өчен өскә чыга да. Бер атна торыр-тормас Пәриев кайтып китте. Саубуллашканда Николай Максимовичка Идел буенда дача салырга уйласагыз, минем янга рәхим итегез. Кадәри хәл булышырбыз, диде. Миңа менә Андрей Андреевич комнан дача салып бирәм, ди. Пәриев кулын күкрәгенә куйды. Ихтыярыгыз? Ләкин мин артистларны сәхнәдә генә юләр булалар дип уйлыйм. Ул каш сикертте дә чыгып китте. Николай Максимович аның караватына озак кына карап ятты да, «Тип бу», диде. Пәриевтан соң шул ук караватта карт большевик Леонтьев ятып чыкты. Ул турып йөри ала иде. Без аны барыбыз да бик яраттык. Ул килгәнче без газеталарны рәтләп күрми дә идек. Ул көн сайын безгә газет алып килә башлады. Аннары кемнең нинди йомышы бар дип сорый иде. Өйгә яки эшләгән җиргә шалтыраттырасы булса, аңа гына әйтәбез. Ул бер дә иренми. Берәребезгә вакытында дару китерергә онытсалар, яки кәефебез начарлана башласа, хәзер сестрага барып әйтә. Еш кына безнең хәлне белергә иптәшләр килгәли иде. Аларны палатага кертмиләр. Андый чакта безнең вәкаләтле вәкил булып ике арада Леонтьев йөри. Һәм без иптәшләрнең үзләре белән сөйләшкәндәй була идек. Ул ап-пак чәчле, ягымлы карт. Кайчандыр Владимир Ильич Ленин белән дә күпмедер бергә эшләгән. Кичләрен ул безгә Ильич турында бик кызыклы истәлекләр сөйли. Һәр вакыт үзегенә такылдарга яратучы Николай Максимович та аны бүлдерми тыңлый, аңа хөрмәт күрсәтә иде. Безнең бүлектә карт большевиклардан тагын бер кеше бар иде. Иван Федорович Антипкин. Мин аны электән дә әзрәк белә идем. Выходит, дело, син дә авырып киткәнсең, диде ул больницага кергән көнендә үк минем янга килеп. Язу-сызу эше йөрәккә бәрә шул. Бакча алырга кирәк иде. Менә мин үзем бакча тирәсендә кайнаша башлагач, тәмам тазарып киткән идем. Тирләгән килеш бозлы квас эчеп кенә маха бирдем. Иван Федоровичның ике сүзнең берендә «выходит дело» дип кабатлый торган гадәте бар иде. Моны ул ничектер үзенчә әйтеп әйткәнгә, бу сүзләр фәкать аңа гына ябыша күк тоела иде. Башка кеше әйтсә, һичбер кызыгы да, табигыйлеге дә калмас иде кебек. Бу сүзләр аның зур гәүдәсенә, гомер буе тимер тоткан зур эшчән кулларына, карт эшчеләргә хас гадилегенә һәм турылыгына бигрәк маш киләләр иде кебек. Ул революциягә кадәр дә эшче булган. Соңыннан да гөлцехтә эшләгән. Ул гади халыкча, кристалдай саф, телисез икән хәтта бер катлы да иде. Күп нәрсәгә сабыйдай гаҗәпләнер, ышаныр, бәхәсләшкән чагында артык нечкәләп тормас, хәтер дә сакламас, йомшаклык та күрсәтмәс, хакыйкатьне ярыр да салыр. Мин аңа соклана идем. Аларның Леонтьев белән дуслыклары мине еш уйландыра иде. Тыштан бер кадәр корырак бу дуслыкта чын эчкерсез мөнәсәбәт бар иде. Бер генә өйдән бүләк алып килсәләр, ялгыз сыйланмас, иптәшен дә дәшеп алыр. Берсенең кәефе бузылыбрак торса, икенчесе аның яныннан китмәс. Мондый дуслыкны мин малайлар арасында гына күргәнем бар иде. Леонтьев саугып кайтып киткәч, безнең палатага яңа бер картны салдылар. Бу кешенең үзеннән алда палатага исәпсез-хисапсыз пыяла банкаларын ташыдылар. Үз тумбочкасы өстендә генә урын җитмәгәч, безнең тумбочкалар өстенә дә утырттылар. Аннары үзе күренде. Озын борынлы, салынып торган симез иякле, зур корсаклы карт. Кулында юан таяк. Безнең сәламнәребезгә, хуш киләсез дигән сүзләребезгә каршы ата күркә кебек гөлдерәде генә. Шуңа күрә без аңа беренче көннән үк Гөлдери дип исем куштык. Берничә көн эчендә без аның бөтен холкын өйрәнеп алдык. Ул бөтенләй диярлек сөйләшми.
бер туктаусыз ашый да йоклый. Ләкин йокыга киткәнче кәефе бик яман кырылган кеше кебек бик озак мыгырдана. Мискеннең авыруы шундый икән дип уйладык без. Николай Максимович аның белән дусларча мөнәсәбәт урнаштырырга теләп, үзенә хас шуклык белән сөйләшә башлаган иде, Гөлдери аны кырт кисте. Сез юләрләр йортыннан түгелдер бит. Артист тапкырлыгы Николай Максимовичка хәтер калдыра торган бу көтелмәгән сүзләрне шунда ук уенга борырга ярдәм итте. Тагын бер ничә ай шушылай чалкан ятсам, шунда барып керәчәкмен диде. Сез гафу итегез, аннан килдегезме әллә? Анда тормышлар ничегрәк? Гөлдери торып аякка басты. Кызарынды, бүртенде һәм бик яман гөлдери палатадан чыгып китте. Без Андрей Андреевич белән көлеп җибәрдек. Николай Максимович көлмәде. Бу Махира Хәбировна чыннан да мине акылдан яздырырга уйлый ахрысы, диде ул күңелсез генә. Әле хан, әле пәри, әле гөлдери җибәрә. Язучысы 2 көнгә бер сүз әйтә, очучысы берсен дә әйтми дип Балашов белән минем өскәдә очып кунды. Шул ук сүзләрне беркөнне артист Махира ханымның үзенә дә әйтте. Һәм без докторның шактый уңайсызланып китүен күрдек. Ул көнне Махира ханым беренче тапкыр безнең белән кырыс сөйләште. Махира ханымның ул көнне ни өчен кәефсез булуын без байтак вакыт үткәч кенә белдек, дип Зиннуров аерым кәгазьгә өстәп беркетеп куйган. Нәкъ без сораштырган көнне аларның Алексей Лукич белән икесенә Әнисә Шибәркәева өчен шелтә бирелгән булган икән. Аннары больницада бик шау-шулы җыелышта булган дип сөйләделәр. Тютеев үзе катнашкан. Аны без үзебез дә күрдек. Ул баш врач белән палаталарны карап йөрде. Безнең моң-зарны да сораган булды. Тик ул чакта без аның нинди максат белән килгәнлеген белми калдык. Аннары колакка имеш-мимешләр ишетелә башлагач, беркөнне Махира ханым минем караватым янында утырганда, башкаларның игътибарын тартмас өчен татарчалап кына: "Сездә нинди күңелсез хәлләр булды соң әле?" дип сорадым. "Зинһар, йөрәк ярамны кузгатмагыз", диде ул үтенүле тавыш белән. "Мин кайберәүләрнең күзләрен томалаган кара пәрдә 20нче съезддан соң төшкәндер, алар үзләре эшләгән гаделсезлеккә сызланып үкенәләрдер дип уйлаган идем. Кызганычка каршы, Тютеевлар һаман Тютеев булып калалар икән." Махира ханым урыныннан торды да артист янына күчеп утырды. Николай Максимович гадәтенчә шаяртырга тотынды. "Кулыгызны бирегез", диде һәм Махира ханымның кулын тотып үпте. "Моны мин генә эшли алам. Бүтәннәр моны булдыра алмый." Махира ханым уңайсыз гына елмайды. "Сез төзәлә торган кеше түгел икән, Николай Максимович." Газ белән булгач, кычыгарлар ягулыкны кызганып тормыйлар. Көн-төн батареяларны кыздыралар. Палаталарда бик бөркү, һава җитешми. Без әледән-әле санитарканы чакыртып, форточканы ачтырабыз. Гөлдери моны өнәми. Сүз әйтми әйтүен, ләкин нәселле үгезнеке кебек салынып торган тамагында гөлдерәве тынмый. Әйтерсең, анда тимер-томыр тәгәрәтәләр. Кич белән безнең палатага чиләк-чүпрәк күтәреп санитарка Маша керде. Чәчрәп көләргә яратучы бу хатынны да Николай Максимович һәр вакыт төрле юк-бар сүз белән шаярта торган иде. "Шундый көлүне ишеткәрегез бармы?" диде ул безгә. "Көмеш кыңгырау кебек чыңлый бит. Әгәр көлүчеләргә дә ярыш үткәрә торган булсалар, Маша һич шиксез беренче урынны алыр иде. Яратам мин көлә белгән хатыннарны." Менә шул Машага килгән көненнән үк каныкты бит Гөлдери. Ул килеп керсә, Юрий палатадан чыгып китә дә, кайда булса кеше күзе күрерлек урынга утырып, хәле бик начар авыру шикелле ыңгырашырга тотына. Берәрсе килеп хәлен сораса, "Миңа палатада тынычлык юк", дип җавап бирә икән. Кызганычка каршы, без моны башта ук белмәдек. Беркөнне Махира ханым килеп шелтәләгәч кенә төшендек. Төнлә без өчебез дә начар йоклыйбыз. Йоклата торган даруларның да файдасы бик тими. Ыңгырашабыз, саташабыз, гырылдыйбыз. Кайберебезгә кыен да була. Ләкин зарлану уе беребезнең дә башына килми. Ниһаять, изрисеңме, онытыласыңмы, күзләр йомыла.
авыр, тынычсыз йокыга таласың. Ләкин үч иткәндәй нәкъ шундый минутта Гөлдери тора да ике кулы белән ике карават башына тотына. Чайкала, ха-ха-ха дип гөлдерәргә керешә. Һәм сестралардан яки врачлардан кемдә булса күреп алганчы туктамый. Шуннан соң аны култыклап алып караватына яткыралар. Ул тынып кала. Әмма авырулар йокыга китәм дигәндә генә ул яңадан урыныннан тора. Тора да юан таягы белән идәнгә тук-тук бәреп, коридорның аргы башындагы телефонга китә. Аның таяк тавышы төнге авыр тынлыкка чумган бөтен коридорга яңгырый һәм күпләрне йокыларыннан уята булса кирәк. Һәр хәлдә минем үземнең мигә китереп бәрә торган бу таяк тавышыннан әллә ничә уянганым бар. Ә бер уянсаң, инде төне буе йоклый алмыйсың. Больницада берәүнең дә шәхси тормышы сер булып кала алмый. Монда барысын бик тиз беләләр. Гөлдери былтыр гына үзеннән 30 яшькә кече бер хатынга өйләнгән икән. Чындырмы, гайбәттерме, ул хатын Гөлдеринең квартирасына гына кызыккан имеш. Хәзер иренең тизрәк кәкрәюен көтә ди. Ә монысы үзе юк чакта бишәсе башка ирләр белән шаярмасын дип, больницадан һәр төн өенә шалтырата. Коридор тын булганга, сөйләшүләре безгә дә ишетелә. Сөеклем, син өйдә генә утыр, ди. Бер кая да чыгып йөрмә. Акчаңны кысыбрак тот. Кәнфит белән шоколадка әрәм итмә. Күрше күләнне өйгә кертмә, әйбереңне шәлдереп чыгарлар. Пенсияны китерсәләр, бурычка бирмә, кайтармаслар. Бу хәтле рухи фәкыйрьлек, дип кычкырып җибәрде артист бер көнне Гөлдери сөйләп бетергәч. Һәм безгә барыбызга да ничектер бик күңелсез булып китте. Көләргә ярата торган санитаркабыз бүген бик күңелсез иде. Ул хәтта артист шаярткач та көлмәде. Гөлдери ятып тора иде. Маша кергәч, үч иткән кебек торып чыгып китте. Маша, әллә ирең белән ачуланыштыңмы? Дип яңадан сорады артист мыштым гына идән сөрткән санитаркадан. Эй, Николай Максимович! Дип кинәт әрнеп кычкырып җибәрде санитарка. Үзе кулындагы юеш чүпрәген дә ташламыйча, өстәлгә капланып, үксеп елый башлады. Без бу көтелмәгән хәлдән аптырап калдык. Бигрәк тә артист уңайсызланды. Ул бит кешенең күңелен күтәрер өчен тырыша иде. Сәбәбен соңыннан гына белдек. Маша Николай Максимовичка үпкәләмәгән икән. Аның күңеле безгә кергәндә үк тулган булган. Безнең әлеге Гөлдери һич бер гаепсез санитарка өстеннән авыруларга игътибарсыз, бары тик шаркылдап көлүне генә белә дип, Алексей Лукичка барып зарланган. Баш врач санитарканы чакыртып бик катырышкан. Бу хәбәр безгә аяз көндә яшен яшнәгән күк тәэсир итте. Әгәр турып йөрергә яраса, без шунда ук өчебез дә Михальчук янына барып, хаксызга рәнҗетелгән санитарканы яклаган булыр идек. Каты авырулар палатасына үзенең эчкерсез көлүе белән тормыш яме алып килгән кешедән зарланыр өчен нинди җан көеге булырга кирәк. Икенче көнне үк без үз фикеребезне Маһирә ханымга да әйттек. Ләкин Маһирә ханым ни өчендер бу мәсьәләне тизрәк юмарга тырышты. Без аның иренен тешләп читкә борылганын күреп калдык. Мин Диләфрүзнең палатага керүен көттем һәм аңа татарча дәшеп, Маша белән булган хәлне кыска гына сөйләдем дә, Маһирә ханым ни өчен бүген күңелсез, ни өчен ул безнең сүзләргә игътибар итмәде дип сорадым. Диләфрүз миңа Гөлдеринең Маһирә ханымнан да зарланганлыгын, аңа да сүз булганлыгын әйтте. Мин бу турыда иптәшләргә сөйләдем. Безнең нәфрәтебезнең чиге юк иде. Леонтьев киткәннән соң Иван Федорович та безнең палатага керми башлады. Ләкин безгә аның белән сөйләшергә кирәк иде. Санитарка аркылы аны үзебезнең палатага чакырттык. Ул килеп минем баш очыма утырды. Берничә көн урыныннан тормыйча яткан икән. Шуңа күрә безнең хәлләрне белә алмаган. Мин Иван Федоровичка Гөлдеринең ямьсез кыланышлары турында сөйләп бирдем. Иске танышлар буларак, Гөлдери белән ипләп сөйләшүен үтендем. Гөлдери Машадан да, Маһирә ханымнан да гафу үтенергә тиеш дидем. Шул чакта Гөлдери үзе дә килеп керде. Иван Федорович үзенең бер катлы турылыгы белән шунда ук Гөлдеридән «Выходит, дело, син әле картлач зарланып йөрисең монда?» дип сорады. Гөлдеринең тамак төбендә нәрсәдер гөберди башлады.
Торып китмәкче булды. Иван Федорович аны кулыннан тотып туктатты. Ашыкма, диде ул. Утыр, барыбер эшкә барасың юк. Нигә хатын кызны кыерсытасың? Алардан зарланып йөрергә кем сиңа право биргән, а? Акыл өйрәтмә, культ калдыгы, дип кычкырды кинәт Гөлдери, бөтен зур гәүдәсе белән калтыранып. Ул таягы белән дә берничә тапкыр идәнгә сугып алды. Менә сезнең ишеләр мине 18 ел сөргәндә череттеләр. Монысын без белми идек. Ихтимал, Гөлдеринең сәер гадәтләре бар да шул еллар бәләседер. Ә без аңа әнә ничек өстән караганбыз. Мин 18 ел утырып кайттым, ә сез? Ә без 18дә шинель киеп туган илне фашистлардан сакларга киттек. Билгә гранаталар бәйләп дошман танклары астына яттык. Самолетларыбыз белән таран ясадык, диде кинәт Андрей Балашов. Ләкин моның белән мактанырга, яки моны үзебезнең мәртәбәбез дип күрсәтергә җыенмыйбыз. Сезгә дә фаҗиганы мәртәбәгә күтәрмәскә кирәк. Дөрес әйттең, очучы дус, диде Иван Федорович. Бик дөрес. Яраларын күрсәтеп, базар чатында селкенеп хәер сорап торган инвалидларга халыкның хөрмәте зур түгел. Чын ир үзенең яраларын бүтәннәргә күрсәтми, хәтта хатынына да. Аннары, әгәр без барыбыз да культ калдыгы булсак, социализмны кем төзеде? Я, әйт, ник телеңне йоттың? Гөлдери палатадан чыгып китте һәм яңадан кермәде. Аннары санитаркалар аның тумбочка өстендәге исәпсез-хисапсыз буш пыяла банкаларын алып чыктылар. Шушында өстенә 3 дип куйган дәфтәр асылда тәмамлана иде. Ахырда бер буш бит калган булган. Инде соңыннан турып йөри башлагач булса кирәк, Зиннуров икенче төрле кара белән янә бер нәрсә өстәп куйган. Канаты сынган карт бөркет, дип укыды Гөлшәһидә язуның башын. Терапия бүлеге коридорында минем игътибарымны тарткан яңа бер авыру күренә башлады. Ябык, чәче агарган, күзлекле, борыны кылыч. Бер кулында таяк, икенче кулын артына куеп, бөкрәя төшеп аксап йөри. Ул канаты сынган карт бөркеткә охшый. Ничектер стенага сыена төшеп йөри. Кайчагында туктый да як-ягына карана. Күз карашы мәгърүрәнә. Шул ук вакытта аңарда безгә, җир кешеләренә аңлашылмый торган тагын нәрсәдер бар кебек. Гүя без аның каршында бер чүп кенә, көчсез, зәгыйфь җаннар гына. Ул безгә мәсхәрә белән карый шикелле. Ул беркем белән дә сөйләшми. Хәтта өстәл янында да сүзсез утыра. Ашыгыз тәмле булсын дип әйтүчеләргә дә җавап кайтармый. Әмма шул ук вакытта ул ярыйсы әрсез. Юлымда тормагыз дигән шикелле сөйләшеп торган кешеләрнең араларыннан уза. Бер кемгә әйтми-нитми телевизорны барып туктата да сүзсез генә чыгып китә. Ул бик еш тәрәзә янына килә. Ләкин тәрәзәдән туры карап тормый. Башын күтәреп, күзләрен өске өлгегә тики. Гүя чыгып китәр өчен юл эзли. Чыкса, зәңгәр күккә күтәрелер иде дә, монда борылып та карамас иде кебек. Мин врачлардан сорашып белдем. Аңа операция булган. Аягыннан 44 ел йөрткән пуляны ярып алганнар. Бүтән аның турында бер нәрсә дә белә алмадым. Әллә инде ул бик тәкәббер бер кеше иде, әллә күңелендә кешеләргә бетмәс-төкәнмәс ачу саклап йөри иде. Бәлки, ул озак еллар төрмәләрдә утыргандыр да, сәер гадәтләре шуннан калгандыр. Гаҗәп бит ул кеше күңеленең серләре. Гөлшәһидә терсәгенә таянып уйланып торды. Аннары 4нче дәфтәрне ачты. Үзеңә таныш нәрсәләр турында укуы бик кызык икән. Дөресрәге, син укыйм дип тә уйламыйсың. Син шуларны яңадан кичерәсең кебек. Тик шундый бер үзенчәлеге бар. Син уйландыра торган якларны да, гыйбрәтле, аяныч, көлке якларны да тормыштагыдан үзгә буларак, калкурак күрәсең. Чибәркәеваның үлемендә Маһирә ханымның ни гаебе бар дип уйлады Гөлшәһидә. Саматов турында бер сүз дә язмаган. Күрәсең, ул жумба балыгы моннан да шумагына ачкынган. Сәламәтлек саклау министрлыгында да өстән генә тикшерделәр микәнни? Маһирә ханымга хат язарга кирәктер. Шул уйлар белән Гөлшәһидә яңа дәфтәрнең яңа битен ачты.
Дөньяда үзләрен хикмәт иясе дип йөрүчеләр бар. Алар барлык очракларда да бөтен нәрсә турында да үзләрен хөкем чыгарырга хаклы һәм лаеклы дип уйлыйлар. Алай гына да түгел. Алар чыгарган карар, алар әйткән сүз иң дөрес карар, иң дөрес сүз янәсе. Шуннан кименә алар риза да түгел. Нәкъ менә шундый бәндәләрнең берсе безнең палатага Гөлдери караватына килеп урнашты. 50ләр тирәсендә булыр. Маңгай өсте ялтырап тора. Йөзендә истә калырлык бер нәрсәсе дә юк шикелле. Әмма бик сөйләмшәк. Сөйләгән чагында иреннәрен әллә ничек кыландырып бетерә. Сөйләшүенә, үз-үзен тотышына караганда, ниндидер бер неудачникка охшый. Китапча сөйләргә маташкан була. 2-3 көннән кемнең ни турында сөйләргә яратуын сизеп аласың. Фәтхрахман, аның исеме шулай иде. Күбрәк мәхәббәт мәсьәләләренә кагылды. Анда да күбрәк врач халкы тирәсендә сүз йөртте. Врачларда, диде ул ятуның 2нче көнендә үк, чын сөю тойгысы юк, Николай Максимович, була да алмый. Фәтхрахман башта ук бу палатада үзенә лаеклы бердән-бер кеше артист икәнен аерып куйды ахрысы. Ул аңа гына мөрәҗәгать итеп сөйли. Үзе дә аның гына сүзен тыңлый иде. Әйтергә кирәк, җаны тәне белән, эт шикелле күзләренә карап тыңлый. Хатын-кызлар турында сүз барганда, хәтта кулларында уып утыра. «Ник алай дип уйлыйсыз?» – дип сорады артист. Чөнки врачлар, кадерле Николай Максимович, кеше дип атала торган затның ирме, хатынмы, анысы мөһим түгел. Менә шул затның чын табигатен яхшы беләләр. Күңеле эгоизм, цинизм һәм минлек белән, тәне иң әшәке чирләр белән тула аның. Мисал өчен әйтик, әгәр бер кешенең теше сызлый яки бавыры авырта икән, менә минем бавыр авырта инде. Яки анда бөеренә ташлар тулган икән, Аллага шөкер, миндә монысы да бар. Аңа синең Джульеттаң ни дә, Ләйләң, Зөһрәң ни. Ул шул әшәке бөеренә җыелган ташларны эретер өчен генә дә бөтен дөнья шагыйрьләре мең еллар мактап күкләргә күтәргән мәхәббәт былбылларын парашок итеп йотарга әзер. Абзагызга ышаныгыз, дип кулы белән күкрәгенә суккалап алды. Күзен дә йоммаячак. Әгәр аңа синең майга уралы беткән, шуңа күрә тибәр-типмәс кенә кыймылдаган йөрәгеңә шифа була, яки тын кысылуыңны бетерә дисәләр, ул җир йөзендәге барлык мәхшукларның күз яшеннән ясалган ваннада радон, серводород, ылыслы яки нарзан ванналарында утырган кебек пых-пых итеп утырачак. Һәм моны әдәпсезлек итеп санамаячак. Врач көн сайын, сәгать сайын шушыларны күрәме? Күрә. Чын барлыкта врач бер генә минут бөек, саф, нечкә тойгылар дөньясында яшиме? Юк. Газап, әрнү, кычкыру, ыңгырашу, тиргәү һәм каһәрләү. Менә аны иртәдән кичкә кадәр урап алган мөхит. Бүтәннәр хатын-кыз тәненең җылысына, хуш исенә исерәләр. Аның аякларын үбәргә әзер. Врач андагы әшәке чирне, яман шешне генә күрә. Кызганмыйча яра, ирнен агыза яки язвылы итен калҗа-калҗа кисеп ләгәнгә ташлый. Җитте, диде Любимов. Циниклар фәлсәфәсен мин тыңлый алмыйм. Бу кешедән көлү, аны мәсхәрәләү. Фәтхрахман әрсез генә елмайды. Иреннәрен кызу-кызу кыймылдатып алды. Кадерле Николай Максимович, диде ул, мин сезне аңлыйм. Сезгә бүтәнчә әйтү хәрәм, чөнки ашарга әпәегез калмый. Ә мин кайчандыр врач булырга хыялланып йөргән, күпмедер вакыт шул өлкәдә эшләгән кеше. Мин белеп сөйлим. Менә сез үзегезне без иң хөр сәнгать эшчеләре дип әйтәсез. Әмма корсагыгыз, минемчә, башкачарак уйлый. Мин үзем заманында сәнгатькә дә табынган кеше. Ләкин ни хәл итәсең? Хакыйкать сәнгатьтән өстенрәк. Мин моны күптән аңладым. Аңладым да, юлымны медицинадан да, сәнгатьтән дә 180 градуска бордым. Корсак мәнфәгате белән яшәгән кешеләргә бердән-бер дөрес юл. Дөрес иткәнсез, диде артист. Хикмәт анда түгел, Николай Максимович, диде Фәтхрахман үпкәләмичә. Сүз кешенең асылы турында бара. Кешегә әйтик ни кирәк?
Аның бер җирдә авыртмасын, сызламасын, аны бер нәрсәдә борчымасын, тынгысызламасын, барысы да аның турында гына кайгыртсыннар, аның гына күңелен күрсеннәр, аны гына ашатсыннар, йоклатсыннар, киендерсеннәр, мактасыннар, назласыннар. Кешегә дидегезме? Дип кайтарып сорады артист. Юк. Һәм Фәтхерахманның күкрәгенә бармагы белән төртеп өстәде. Обывательгә, мишчанга, ике аяклы дуңгызга. Фәтхерахман яңадан иреннәрен кызу-кызу кыймылдатып, нидер әйтә башлаган иде, артист аны туктатты. Сабыр итегез. Сез сөйләгәндә мин бүлдермәдем. Инде мине тыңлагыз. Сезнең бу җырыгыз, дускай, бик иске җыр. Тузаннары бер чакрымнан борынга керә. Мин буларны ишеткән дә, оныткан да инде. Күрәм, яшь чагында сез сәнгать тирәсендә чыннан да шактый чуалгансыз. Ләкин Селифан кебек уңны-сулны айырмагансыз. Хәзер дә айырмыйсыз. Кеше заманы белән, заманының идеаллары, эшләре белән яши. Һәр вакыт яхшыга омтыла. Аның яхшы яклары әшәке якларыннан 1000 мәртәбә көчлерәк. Икенче бу сүзләрегезне бер кайда да сөйләмәгез. Юләр дип көләрләр. Ләкин эт кайышы Фәтхерахманны оялту алай җиңел түгел иде. Ул тагын да дәртләнебрәк, дәлилләбрәк үз фикерен якларга кереште. Җанлы мисаллар китерә башлады. Безгә мәгълүм булган күп кенә медикларның исемнәрен телгә алды. Фәлән эшне беләсезме? Аның турында ишеткәнегез бармы? Фәлән эш үз хатыны белән яхшы тора дип уйлыйсызмы? Фәлән ханым иренә мөгез куймыймы? Ничек кенә куя әле? Ярый, шулай да булсын, диде Николай Максимович. Сез буларның барысын да каян беләсез? Әллә караватлары астына посып кирип ятканыгыз бармы? Фәтхерахман кычкырып көлә башлады. Тормышны өйрәнегез дип һаман колагыгызга тукып торалар. Ә сез һаман чистый идеалистлар икән, Николай Максимович. Язучыларны әйтеп тә тормыйм, дип минем якка мыскыллы караш ташлады. Хәзерге язучыларда тормышның чаткысы да юк. Сәхнәдә ичмасам, матур артисткаларны аз-маз кытыклап алалар, тегеләре бутларын күрсәтеп куя. Зәвыклары шуннан ары китмәгән кешеләргә шул бик җиткән, диде Николай Максимович. Эх, эш поша. Әллә Дубинушканы җырлап җибәрәбезме, егетләр? Эх, Дубинушка, ухнем. Фәтхерахман чыгып киткәч, Николай Максимович көенүен яшерә алмыйча, бәхет өелеп кенә тора безгә, егетләр, диде. Нинди җимеш, ә? Икенче көнне Фәтхерахман Николай Максимовичтан гафу үтенде. Кичә әзрәк үпкәләткәнмен ахрысы сезне, диде. Әнә, писатель ята, дип иң башы аша миңа таба ишарә ясап алды. Коридорда аның китабын укыйлар, яхшы язучы дип мактыйлар. Белмим, ышанасым килми. Татар язучыларыннан берәү генә күңелне кытыклап язгалый. Минем таныш кешем ул. Аның ничек хатын-кыз типлары эзләгәнен сөйләсәң. Җәйләргә ирек бирмиләр ди. Иң лирический моментларымны рәхимсез турыйлар ди. Ә калган язучылар акча өчен генә язалар. Геройлары шәүлә, кычышмыйлар да, үбешмиләр дә, түшләрен дә күрсәтмиләр. Врачлар ул яктан материалистлар. Шәүләгә исләре китми аларның. Мин үзләре врач булган язучылардан Вересаев, Чеховларның мәхәббәт турында югары фикердә булуларын әйттем. Яхшы, диде Фәтхерахман миңа таба борылып. Фәлән врачны белә торгансыздыр. Шәһәрдә шактый мәгълүм кеше ул. Хатыны беренче шибәрләрдән. Элегрәк елларда шибәрлеккә конкурс үткәрү гадәте бар иде. Моның хатыны ел сайын беренче урынны алып килде. Ә былтыр мин шул врач белән больницада яттым. Костюм, пальто кигән килеш бу кеше төсле күренә. Больницада карыйм. Тәнендә карга чукырлык ите юк. Теге ташка үлчим чирмыны бетергән икән дип уйлаган идем, дөрес булып чыкмады. Безнең палатада ул чакта анекдотка бик оста бер кеше бар иде. Теленә чисти шайтан төкергән. Арабызда бер укытучы да бар иде. Бер көнне нәкъ менә Николай Максимович кебек әлеге укытучы анекдот сөйләүчегә бәйләнә башлады. Сез Дон Жуан ди, сезнең телегезне кисеп ташларга кирәк ди. Шуннан
әлеге врачыбыз сүзгә кушылды. Ул да анекдот яратмый икән. Юк, бу җәза бик кечкенә булыр, диде. Японнарда кешенең башына салкын тамчы тамызып җәзалау булган. Коточкыч җәза. Тамчы тама-тама ташны да тишә бит. Яки бамбук агачына асып җәзалау булган. Монысы шулай ук бик авыр җәза. Элмәкне кешенең муенына салалар да, артык кысмыйча гына бамбукка бәйләп куялар. Бамбук бер төн эчендә бер карыш үсә. Шул бамбук бер вакыт әкрен-әкрен генә элмәкне тарта башлый. Кеше коточкыч озак газапланып буыла. Ләкин врач әйтә, бу анекдотчыга андый җәзада аз. Менә мин аңа җәза табар идем, дип кычкырды безнең доктор. Аның йөзе, иреннәре шалшайды, күзләре ялтырап китте. Мин табар идем. Мин аны үз хатыныма өйләндереп, аның белән 1 ел бергә торырга мәҗбүр итәр идем. Ул чагында мин аның нинди җәзага таруын белер идем. Хәзер төшендегезме инде? Диде Фәтхрахман безгә. Ул врач хатыны белән ничек гомер иткәнен. Без берни әйтмәдек. Аерым очракта шундый хәлнең дә булуы мөмкин. Ләкин врач профессиясының моңа ни катнашы бар? Дөресен әйтим. Бу Фәтхрахман мине Ханзафаровлардан, Пәриевләрдән һәм Гөлдриләрдән дә ныграк туйдырды. Аның холкында да, психологиясендә дә бер яңа нәрсә юк иде. Ул үзе дә кайдадыр боз астында калып, 1000 елдан соң уянган кәлтә йыланга гына охшый иде. Бер көнне Фәтхрахман МХ турында да авыз йырып сөйли башлаган иде. Николай Максимович аны бүлдерде дә, беләсегез килсә, мин ул хатынны изгеләрдән саныйм. Әгәр ул булмаса, мин күптән инде кара кабердә яткан булыр идем, диде. Ул моны эшләргә тиеш, чөнки ул акча ала, диде Фәтхрахман, исе китмичә генә. Кич иде. Ачык форточкадан палатага саф һава бөркелеп керә иде. Без өчәү тын гына ятабыз. Фәтхрахман биләмдә йөри. Аның ниндидер сәер гадәте бар. Бүген иртән МХ турында әйтеп ташлаган сүзләре өчен Николай Максимовичтан кичен гафу үтенде. Биләмнән кайткач, авыз суларын корытып, Г турында сөйләргә кереште. Минем турыда? Дип Гөлшәһидәнең йөзенә кинәт кан йөгерде. Ул мине белә? Җиләк кебек пешеп торган чагында яшь, шибәр хатын ирсез тора аламы? Дип сорады Фәтхрахман һәм үзе үк җавап бирде. Юк, тора алмый. Бу табигать законнарына каршы. Яңгура клиникасындагы хәлне ишеткәнсездер. Сез ике хирург ниндидер бер үлгән хатын өчен талашалар дип уйлыйсызмы? Юк, алар Г аркасында бугазга бугаз киләләр. Я тегеңә балдызын да вәгъдә итеп караган ди. Ләкин Г алдында ул балдыз. Без аңа артык сөйләргә ирек бирмичә, өчебез өч яктан кычкырып палатадан куып чыгардык. Больницада ультиматум дигән нәрсә югында. Без Алексей Лукичны чакырып, Фәтхрахманны бүген үк башка палатага күчерүен үтендек. Фәтхрахман моңа бик нык гаҗәпләнде. Ни булганын аңламыйча торды. Шаяртканны төшенмисез дигән булды. Без сезне сөрәбез. Без сезнең кебек бузык кеше белән бер палатада ятарга теләмибез, диде карт артист. Сез моны хәзер аңламыйсыз, бәлки кайчан булса да бер аңларсыз. Фәтхрахман ачуыннан кара көеп, безгә карап торды да төкереп чыгып китте. Үз битенә төкерде, диде Николай Максимович, безнең тагын бер конфликтыбызга йомгак ясап. Ул төнне без бөтенләй диярлек йокламадык. Иртән Диләфрүз безнең карточкалардагы кызыл зәңгәр сызыкларның кинәт югары сикерүен күреп, барыбызга да бармак янады. Бик шаяргансыз, диде. Әйе, мондый шаяруларның инфарктникларга ай-һай кыйбатка төшүе мөмкин иде. Гөлшәһидә укудан туктап, терсәгенә таянган килеш уйга калды. Эсселәнгән тәне әкренләп суына барды. Күңелендә рәхмәт тә, нәфрәт тә ташый иде. Тик буларның кайсы көчлерәк икәнен генә әйтүе кыен. Әле берсе, әле икенчесе өстен чыга. Зиннуровка ни дип әйтер икән ул? Әшәке кешеләрне күбрәк күргәнсез дип әйтергәме? Ләкин ул кадәр күпме соңалар? Аларны фаш итмичә калырга ярыймы? Больницада караваты янына килгән чакларда
Гөлшәһидә Зиннуров турында бик өстән генә уйлаган икән. Дәфтәр сайын ул Гөлшәһидә каршында күбрәк ачыла, күбрәк үсә барды. Ул хәтта гаҗәпләнү уята иде. Ак чәчәкләр. Тугызынчы бүлек. Гөлшәһидә кояшның беренче нуры белән бергә уянды. Тәрәзә пәрдәсен яхшылап кырыйм дип кулын сузганда, күзе кына гөленә төште. Кичә генә аның чәчәге ачылмаган иде әле. Бүген күр, ничек ачылып киткән. Тышта да җылыткан ахрысы. Тәрәзә пыялаларындагы бозлар тәмам эрегән. Кайдадыр әтәч кычкыра. Тавышы биереннән чыга диярсең. Шул хәтле дәртле яңгырый. Соңгы вакытларда Гөлшәһидә гел эчке курку, каушау, борчылу белән яшәде. Мансурның эшендәге күңелсез хәлне ишеткәч, ул аңа хат та язды. Бүген исә чәчәк ата башлаган кына гөлен күрү кебек юк кына бер сәбәптән күңеле яшерен сөенеч белән тулды. Шушы көтмәгәндә уйламаганда күкрәгенә килеп тыгылган сөенечкә куанып, татлы рәхәт кичереп, җылы урынында тагын берничә минут назланып, иркәләнеп ятты. Күзләре яртылаш йомык, яңакларында яңа йокыдан уянган нәнинеке кебек саф алсулык. Иреннәрендә беленер-беленмәс кенә бәхетле, мут елмаю балкый. Тамырларында шундый җиңеллек, әйтерсең, ул кайдадыр бер бушлыкта йөзеп бара. Бәлки, космонавтлар җиһанда үзләрен шулай хис итәләрдер. Бәлки, күбәләкләр очкан чакта шундый җиңеллек тоя торганнардыр. Бәлки, Мансурдан хат килә торгандыр. Шуңа сөенәмдер дип уйлады ул. Гөлшәһидә урыныннан сикереп торды. Көзге алдында тылымнарын таратып җибәрде. Шулай тылымнары таратылган килеш үз сүрәтенә үзе сокланып карап торды да, кинәт төелгән шикелле пырх итеп көлеп җибәрде. 17-18 яшендә чакта да шулай сәбәпсез-нисез пырхылдап көләргә бик ярата торган иде. Аннары күңелендә ташыган яшерен сөенечкә чыдый алмыйча, идән уртасында бөтерелергә тотына торган иде. Эй, ваемсыз кыз чакларның юләрлеге! Үткән дә беткән. Гөлшәһидә тылымнарын үреп, маңгаена урады да юынырга чыкты. Сәхибҗамал җиңгәсе инде мичен ягып җибәргән. Мичтән шарт-шорт иткән күңелле тавышлар ишетелә. Җылы. Өй эченә көйгән бәрәңге һәм яңа сауган сөт исе таралган. Мич каршында ала песи баласы тәлинкәдән сөт ялый. Тордыңмы, җаным? Диде Сәхибҗамал җиңги. Кымганга җылы су салдым. Әйдә, әйбәтләп кенә юынып җибәр. Җиңгәм, нигә булыр икән? Бүген иртәдән үк күңелем сөенә, диде Гөлшәһидә, аны кочаклап алып. Һәм яңагын Сәхибҗамал җиңгәсенең мич алдында кызган яңагына куйды. Бәхетең каршыңа йөгереп килә торгандыр, диде җиңгәсе. Юк, яңа больница салырга акча җибәргәннәрдер әле, дип хәйләләде Гөлшәһидә. Анысы да булыр, җаным. Бәхетнең чиге юк. Юын. Әйтмәдем буга әле үзеңә, җиңгәм. Казаннан хат бар иде. Нурлыгаян апаның операциясе бик яхшы үткән. Инде терелә дип язганнар. Шундый сөендем, шундый сөендем. Кибеттә кичәгенәк Питәнәй Якуб сөйләп тора ишул. Әйдә, тизрәк юын инде. Мичкә бәрәңге тәгәрәттем. Андый бәрәңге Гөлшәһидәнең иң яраткан сые иде. Ул моңа шиксез куанды. Ей, рәхмәт, җиңгәм. Күңелем шуңа сөенгән икән. Китле, бәрәңгегә генә сөенергә, диде аңа каршы җиңгәсе. Хәзер сугыш вакыты түгел инде. Ипи бәрәңгегә мохтаҗлыгыбыз юк. Сөенеч булгач, зурысы булсын инде алтыным. Кичкә мунча да ягып җибәрәм әле. Саклап тоткан имән себеркемдә бар. Син больницаңда бүген озак юанма. Беренче себерке белән син чабынырсың.
Гөлшәһидә чәчрәп көлеп җибәрде. Мине 70 яшьлек әби итмә инде, җиңгәм. Нигә миңа себерке? Җитмәсә, имән себеркесе. Имән себерке белән чабынуның рәхәтен белмисең әле син, юләркәем. Аның 77 сихәте бар. Салкын тидергәнмен дип тә зарланган идең. Менә күкрәкләрең йомшап, сулышларың иркенәеп китәр. Чәй янына Сәхибҗамал апа бәрәңге белән ашарга бик әйбәт була дип сөзмә, чәйгә салырга дип каймаклы сөт китереп куйды. Чәйеңне сөт белән эч, дип сыйлады ул Гөлшәһидәне. Сөтле чәйдә бик шифалы. Һәм ул чынаякка бер кашык каймаклы сөт салды. Гөлшәһидә бармакларын пешерә-пешерә бәрәңге ашый иде. Юк, җиңгәм, теләсәң ни әйт. Көлгә тәгәрәткән бәрәңгедән дә тәмле аш юк дөньяда. Күпме ашасаң да күңел бизми. Бала чакта мин кабыгы, күмерләре белән ашый торган идем. Хәзер дәү булдым, кабыгын чистартып ашыйм, дип Гөлшәһидә пырх итеп көлеп җибәрде. Сәхибҗамал аның алдына тагын бер бәрәңге куйды. Бу кадәр сыйлыйсың үземне, җиңгәм. Яхшылыгыңны ничек кайтарып бетерермен икән? Саулыгың, бәхетең булсын. Барысын да артыгы белән кайтарырсың әле. Һәм Сәхибҗамал авызын яулык чите белән яба төшеп, әллә инде көлемсерәвен күрсәтмәскә теләве булды, сорап куйды. Күрдеңме әле үзен? Кемне? Дип тиз генә сорады Гөлшәһидә. Күрмәдеңме ни әле? Кичә үк кайткан диделәр бит. Кемне әйтәсең, җиңгәм? Дип тагын да тирәнрәк борчыла башлады Гөлшәһидә. Әллә Мансурмы? Баядан бирле өебез алдында йөренә иде. Мин шуны күреп сөенгәнсеңдер дип торам тагы. Гөлшәһидә урам як тәрәзәсе янына ташланды. Анда беркем дә күренми. Тик Галәү бабайларның сыңар мөгезле кәҗәләре генә юлда печән калдыклары чимши иде. Гайсә кайткан бит, җаным, диде Сәхибҗамал ахырда. Сәхибҗамал җиңгигә мәрхүм ире ягыннан кардәш тиешле Гайсә Гөлшәһидәнең элекке ире иде. Аның исемен ишетүгә Гөлшәһидәнең йөзендәге уйнап торган бәхет нуры шәм кебек гөлт итеп сүнде. Ул җиңгәсенең күз алдында алмашынгандай булды. Лыгайды, җитдиләнде, кырысланды. Сәхибҗамал моны күреп аптырабрак калды. Башын иде. Ул Гөлшәһидә алдында Гайсәне акламый, киресенчә, юньсезлеге өчен бик каты әрли, әмма сүзен яңадан кушылырга димләп төгәлли иде. Тавык мие эчмәгән, акылга утырырга бик вакыт үзенә. Хәзер бик үкенә диләр. Шул Гөлшәһидә белән яңадан кушыла алсам, баш иеп кенә торыр идем үзенә дип әйтеп әйтә ди. Гөлшәһидә җиңгәсенең мондый сөйләнүләренә авыз ачып каршы сүз әйтми, Гайсәне әрләми торган иде. Әрләмәгәч тә, бүтәннәргә дә карамагач, Сәхибҗамал Гөлшәһидәнең уе бөтенләй үк кире түгел дип янә бер нәтиҗә ясап куя торган иде. Бүген исә Гөлшәһидә бигрәк җәберсенде. Ашый башлаган бәрәңгесен, эче бетермәгән чәен калдырып, урыныннан торды да тиз-тиз киенә башлады. Нишләп бу кадәр иртә кузгаласың? Дип сорады җиңгәсе. Мутаһар абыйның температурасы кичә бик югары иде. Төнне ничек үткәрде икән? Дигән булды Гөлшәһидә. Ул гомер буе чирләшкә. Аның өчен генә булса борчылма. Шыгырдаган агач тиз сынмый. Гөлшәһидә ян тәрәзәдән кое тирәсенә күз салды. Анда кеше кара күренмәгәч, «Эй, җиңгәм, су кертергә онытканмын», дип тиз генә чиләкләргә үрелде. Ярар инде, үзем генә. Гөлшәһидә ялт итеп өйдән чыгып китте. Капка төбенә туктап, тагын тирә ягына күз салды. Гайсәнең кое янында көтеп торуы мөмкин иде. Юк, күренми. Гөлшәһидә тиз генә сукмакка төште дә, сиртмә бавына чиләген беркетеп, боз сарган кыюдан су алды. Һай, рәхмәт төшкерем, кулларың гомердә сызламасын, диде үзе ревматизмнан җәфа чиккән Сәхибҗамал аны ишек ачып каршы алып. Ул Гөлшәһидәне үпкәләттем дип уйлап, хәзер ничек тә аның күңелен күрергә тырыша иде. Бер үк иркәм ялан кул белән суга йөрмә, ревматиз алырсың. Бүген тышта бик җылытып җибәргән җиңгәм. Тамчылар тамарга тора. Ярый, мин киттем. Бар, бар. Тик кичен юана күрмә инде. Мунчам өлгергән булыр. Бездән соң ахирәт дустым да кирип чыгармын дип әйтеп әйтте әле. Су ташышырга Габделкаюмын җибәрермен диде.
Больницага үзәк урамнан яки ындыр артларыннан барырга мөмкин иде. Юлда Гайсә очрый күрмәсен дип, Гөлшәһидә ындыр артлап китте. Җәен генә түгел, кыш көне дә җилсез җылы һава булганда ындыр артларыннан бару бик күңелле. Бер якта төтенле өйләре белән акъяр җәелеп ята, икенче якта ап-ак кар баскан әрәмәлек, тау башындарак терлек фермаларының озын-озын ак абзарлары. Кайдадыр трактор гөрелтесе ишетелә. Аның тавышы тынган араларда ферма кызларының җырлары сибелеп китә. Кояш яктысында ап-ак кар җем-җем итә. Һава шундый татлы, сулап туймассың. Ләкин барыннан да бигрәк Гөлшәһидәгә тәэсир иткәне очсыз-кырыйсыз киңлек һәм кер кунмаган ак төс булды. Күңеле дә аның шулай иркенәеп, пакланып киткәндәй тоелды. Ләкин шул ук вакытта кайдадыр күңел почмагында борчулы сорау кыймылдады. Ник килгән? Ни кирәк аңа тагы? Больница ишеге бикле иде әле. Озак дөбердәткәннән соң гына Бибисара түти ишекне ачты. Ирсез хатынның шул инде, дип сукранды ул. Ятса торса салкын түшәк. Бәхетле хатыннар бу чакта ирләренең җылы куенында ак куян кебек йомылып йоклыйлар әле. Ә ирсез хатыннар... Җитте инде, Бибисара түти, ачуымны китермә, диде Гөлшәһидә кабинетына узып. Кара, тилекәй, Бибисара түтисенә җикеренә бит. Ачуың килсә, борыныңны тешлә, миңа димәгәе. Мишләреңне дә якмагансың. Якмаса ни булган? Урамда тамчы тама? Хәбиб Рахман духтыр заманында Раштуа салкыннарында да икешәр көн якмый торган идек. Хәзер көненә икешәр ягып та ярап булмый. Хәбиб Рахман духтыр заманында кешеләр үлсәләр дә больницка килмиләр иде. Хәзер терелгәч тә кайтарыр хәл юк. Шулай да врач кабинетындагы кечкенә тимер мич ягылган булып чыкты. Бу Бибисара түти гомер буе сукранса-сукрана, әмма үзе больница өчен җанын ярып бирергә әзер. Ул шадра йөзле, ат хәтле таза хатын. Иң юан авыруларны да демичә караватка күтәреп сала, төшерә. Яшь чагында иргә чыккан булган. Ләкин ире бер ай торгач та каядыр читкә киткән дә, шуннан әйләнеп кайтмаган. Берәүләр аны шахтада таш баскан дип сөйли, икенчеләре Миршәйх исән дә, Бибисарасыннан куркып, акъярга кайтмый имеш дип көлә иде. Кайсы дөрестер белгән юк. Әмма Бибисара түти үзе Миршәйхенә аз гына да хыянәт итмәде. Бүгенгә хәтле ул Миршәйхнең сукыр анасын, үз әнисен караган кебек кадерләп асрый. Кайчак телләренә шайтан төкергән авыл агайлары уенын-чынын бергә кушып, «Бибисара түти, 40 ел көтеп кайтмаган азгын иреңне ташлап, башкага чыксаң да ярый дип әйтә бит китап», дип шаярталар. Әллә Әхлеттин бабай белән генә кавышасызмы? Ул да тимер казык йолдызы кебек ялгыз. Син дә? Бибисара түти моңа бик рәнҗеп, балаларча бер катлылык белән «Миршәйхем гаиптән кайтып төшсә нишләрмен?» дип куя. Гөлшәһидә үз киемен салып, халатын кигән арада Бибисара түти кереп юшкәләрне япты. Мутахар абый төнлә бик борчылмадымы? Борчылмаган кая? Төн ката шул бахыр янында утырып иртән соңа кала язганмын, диде Бибисара түти бер дә ачуланмыйча гына. Уң аягым бик яман туңа ди. Әллә ничә грелка куеп чак җылыттым. Духтырлар белмичә башымны дәвалыйлар. Үлемем минем аягымнан килә ди. Соң, наныкаем, шундырсын гына әйтеп бир инде миңа, үлем аяктан керәме, баштанмы? Юләр сораулар бирмәле, Бибисара түти. Бәлки, үзең белмәгәнгә генә әйтми торгансыңдыр әле. Профессор булса, әйтер иде әле. Гөлшәһидә палаталарга керә-керә авырулар белән исәнләшеп чыкты, хәлләрен сорады. Кооператив Мутахар гырылдап йоклый иде. Аннары кухняга юнәлде, проба алды. Ашны тәмле итеп пешерүләре өчен аш осталарына рәхмәт әйтте. Ишек алдында эт өрә башлады. Гөлшәһидә тәрәзәдән карагач, өстенә кыска бобрик пиджак, башына пыжик бүрек, аягына ак фетр итек кигән кызыл йөзле Гайсәне күрде. Эт белән талашучы шул икән. Аңа каршы ишек алды түреннән яңа туган ай шикелле түгәрәк сакаллы Әхлеттин бабай килә иде. Башында мескен бүрек, муенына җылы йон шарф ураган. Агыл япкыч өстеннән билен кызыл билбау белән буган. Буйга сынга бәләкәч кенә. Ул кулындагы себеркесе белән дүрт күзне куып җибәрде дә,
себеркесен чанага сөяп, ике кулын сузып Гайса белән күреште. Бераз сөйләшеп тордылар. Аннары Гайса хәзергә дигән шикелле бер кулын күтәреп, картка җиңелчә баш какты да болдырга таба атлады. Элегрәк бер заман сабуллашканда Гайса районның өлкән агрономыннан күреп, уң кулын күкрәгенә куя торган иде. Аннары райпища торг директорына охшатып, ике кулын бергә кушырып, селкеп сабуллаша торган булды. Хәзер зонага баш агроном итеп билгеләнгәч, армиядә бер көн хезмәт итмәвенә карамастан, бер кулын чигәсенә күтәреп, хәрбиләрчә сабуллаша башлаган. Берсе дә үзенеке түгел, бар да кешедән күчерелгән. Ясалма. Гөлшәһидә ике кулын ике кесәсенә тыгып, кабинетында сынын туры тотып басып тора иде инде. Коридорда нәрсәдер ауды. Шуның артыннан ук Бибисара түтинең шелтәле дә, яратулы да тавышы ишетелде. Кайттыңмыни, Ристан? Бибисара түти Гайсәне әле һаман Гөлшәһидәнең ире итеп санаганга, аңа киң күңел белән хөрмәт күрсәтә иде. Гөлшәһидә аңа ничә әйтте инде шул пәйгамбәрне больницага аяк бастырма дип. Юк бит, тыңламый гына. Ир хакы Алла хакы дигән була. Биредәме? Дип сорады Гайсә. Ул иртә кич биредә? Тик син генә? Ишек шакыдылар. Гөлшәһидә бераз эндәшми торды да, быздай салкын тавыш белән «Керегез», диде. Гайсә ишекне ачып бер адым атлады да, кулын чигәсенә күтәреп «Саумы?» диде. Һәм затлы бүреген әзрәк күрсәтеп торганнан соңына салып чөйгә элде. Аңардан аракы, сарымсак исе бөркелеп тора иде. Гөлшәһидә салкын гына исәнләште дә, ни йомыш дип сорады. Алай ук коры тотма, диде Гайсә урындык кырыена утырып. Кабинет эченә күз ташлады. Монда берни дә үзгәрмәгән. Шул ук плакатлар, шул ук приборлар. Тик әллә түшәме, әллә стеналары, әллә өстәл өстендәге кәгазе генә чистарган. Ә Гөлшәһидә үзе кыз чактагыдан да матуррак, зифарак кебек. Шәһәр икмәге килешкән моңа, дип Гайсә аны күзләре белән ашарга кереште. Гөлшәй, диде ул бераздан. Аның тавышы кинәт калтырап китте. Мин синең алдыңда гафу үтенергә килдем. Теге чакта юләр ахмак булганмын. Әнкәй дә сине оныта алмый. Гафу ит инде, Гөлшәй. Кемдә булмый торган хәл? Гөлшәһидә дәшмәгәч, тагын дәвам итте. Хәзер дәрәҗәм дә үсте, эш хакы да. Искеләрне онытыйк та, яңадан бергә кушылыйк. Моннан соң мин синең кулың булырмын. Гөлшәһидәнең йөзе мәрмәр таш сыман һаман салкын иде. Ул башын чайкады. Миңа кул кирәкми. Мин кул биләүче түгел. Бер кискән ябышмый, Гайсә. Юк, алай димә, Гөлшәй. Үзмә, үтермә. Син шәфкатьле, мин беләм. Мин тилергән чакта да син мине яңадан борчыйсы булма дип үтенгән идем инде, Гайсә. Тагын бер әйтәм, борчыма мине. Без икебез ике кеше. Без бер кайчанда бергә була алмыйбыз. Мин яшьлек хатамны икенче тапкыр кабатларга теләмим. Әгәр син риза булмасаң, мин үз-үземә кул салам, дип кычкырды Гайсә. Зинһар. Кәмит уйнама, диде Гөлшәһидә җитди итеп. Әнә, иртүк аракы эчеп батырайып килгәнсең ич. Анысы йөрәк янганга гына, Гөлшәй. Я инде, килешик инде, җаным. Һәм ул Гөлшәһидәгә таба атлый башлады. Якын киләсе булма, дип туктатты аны Гөлшәһидә. Шулаймы? Казан себеркесе булып кайткач та борыныңны күтәрмә. Чыгып кит, диде Гөлшәһидә ярсып. Негодяй. Гайсәнең йөзе ачудан чалшайды. Ул ике йодрыгын күтәреп Гөлшәһидә өстенә җилкенә башлады. Кинәт ишек ачылып, анда Бибисара түтинең зур гәүдәсе калыкты. Ах, Ристан, бандит! Дип кычкырды ул, Гайсәне якасыннан эләктереп. Уяты да, хәясе дә юк бит. Әйдә, яхшы чакта чыгып кит моннан.
Югыйсә хәзер башыңны пүлән белән сугып атам. Өйдә, алдыңнан артың яхшы. Менә шулай башланды Гөлшәһидәнең сөенеч белән туган көне. Ә кич кырын больницага хат ташучы кагылып, Гөлшәһидәгә дип бер хат калдырды. Башка көннәрдә хат булса, Гөлшәһидә баладай куанып, шунда ук ачып укый торган иде. Бүген Мансурдан хат көтүенә карамастан, конверт өстәл кырыенда ята бирде. Сәхибҗамал җиңгәсе инде 2 тапкыр күрше кызчыгын җибәреп Гөлшәһидәне мунчага чакыртты. Мунчамның эссесе бетә дип әйтеп әйттерде. Ләкин шуннан соң да Гөлшәһидә әле кайтырга ашыкмады. Тик Бибисара түти кереп, Әхлетдиннән ат җиктердем. Бар, чыгып утыр да кайт, дигәч кенә киенә башлады. Хатыңны да кесәңә тык, монда укырга вакытың булмады, кайткач укырсың әле. Гөлшәһидә конвертны кулына алды. Адресына кызыксынмыйча гына карады. Диләфрүздән икәнен белгәч кенә аяк өсте укырга кереште. Кадерле Гөлшәһидә апа, сезнең алда вәгъдәсез булдым. Күпме вакыт хат яза алмый тордым. Зинһар кичерегез. Безнең бик кайгылы чагыбыз. Бердән-бер якын кешем Дилбәр апам больницада операциядән үлде. Бәлки ишеткәнсездер. Мансур абыйның операция өстәлендә үлгән хатын минем апам иде инде. 2 баласы ятим калды. Жизни белән бик яратышып торалар иде. Хәзер Жизни кайгыдан акылга җиңеләя башлады. Ни хәл итәргә дә белмибез. Бер көнне исергән дә кулына пычак алган. Суям мин ул докторны, үзем дә суйлам дип кычкыра. Халык җыелып, кулындагы пычагын көч-хәл белән кайырып алдылар. Инде докторны судка тарттырам дип җенләнеп йөри. Апа больницага кергәч, мин аның янына 2 тапкыр бардым. Ул бик борчулы иде, бик елады. Нигә бу докторлар кешене мыскыл итәләр дип зарланды. Аны операционныйга алып кергәндә әзер булмаганнар. Ул анда озак көткән. Аның алдында инструментлар әзерләгәннәр. Аның алдында Фазылҗан абый сестраны орышкан. Мин апа янына 2нче тапкыр барганда, ул тыныч иде, сөйләште дә. Теләгәнем булды, операцияны Мансур ясарга риза, диде. Белмим, ни өчендер ул Мансур абыйга бик ышана иде. Әллә инде карчыклар әйтмешли әҗәле тарткан. Беренче тапкырында операция өстәленнән торып китмәгән булса, ичмасам, үкенечкә калмас иде. Булай бик авыр булды инде. Үлемен үзе эзләгән кебек. Больницага кергәч, апам миннән укырга дип китап сорап алган иде. Шул китапны соңыннан актарып карасам, эченнән бер язу килеп чыкты. Кемдер апага операцияны Мансурдан ясата күрмә, ул тәҗрибәсез, ул сине суяр дип язган. Апа бу язуны укыгандырмы, юктырмы, тәгаен генә әйтә алмыйм. Ләкин операция алдыннан авыруны бу кадәр рәхимсез рәвештә борчу уе нинди вөҗдансыз кешегә кирәк булды икән. Бу язу Мансур абыйның дошманнары эше инде. Мин аны Жизнигә күрсәтеп тормадым. Я уңны-сулны аермыйча тагын пычакка тотыныр дип курыктым. Әбүзәр Гиреевичка күрсәтермен дигән идем. Бу араларда ул Казанда юк, чит илгә терапевтлар конгрессына китте. Әллә Мансур абыйга биримме дигән идем. Аны да кызгандым. Аңа булай да бик читен диләр. Шуңа күрә сезнең белән киңәшмәкче булдым. Сез берәр нәрсә әйтерсез. Бәлки, суд булса, мин ул язуны судка күрсәтәчәкмен. Ләкин без Жизнины судлар белән чуалмаска күндерергә тырышабыз. Апаны кабердән казып чыгарулары бар бит. Аны барыбер терелтеп булмый, тыныч йокласын мескенкәй. Мин патологоанатом белән үзем сөйләштем. Операция дөрес ясалган. Үлем миокард инфаркты аркасында булган, диде. Хатны укып бетергәннән соң да Гөлшәһидә баскан урыныннан кузгала алмыйча торды. Әйтерсең, аның аяклары идәнгә сеңгән иде. Тиз буласыңмы инде, Гөлшәһидә? Әхлетдинне туңдырып бетердең ич. Мунчагызның да эссесе калмагандыр. Гөлшәһидә Бибисара түтинең бу сүзләрен әллә ишетте, әллә ишетмәде. Ул артлы чанага ничек чыгып утырганын да хәтерләмәде. Тирә-як томан эчендә күк тоелды аңа. Ә Әхлетдин бабай савырсызланып биеп торган симез юртакка дилбегә кагуга ат элдереп алып та китте. «Эй, гляди-ка! Эй!» дип сайрап җибәрде Әхлетдин бабай киң урамны яңгыратып.
Ху, жаным, ху, мунчаның іссісі бітмәсін. Глядика, ау. Мунча, имен себіркі, юк, миңа бүгін мунчасы да, себіркісі дә җитәрлек булды инде, дип уйлады Гөлшәһидә күңелсез генә. Ләкин аның тагын бер тапкыр мунча керәсе булган икән. Өйгә кайтып, Сәхибҗамал җиңгәсенең тиргәүләреннән соң мунчага кереп, яхшылап юынырга да өлгермәде. Яңадан Әхлетдин бабай килеп җитте. Бик авыр хәлдә бер баланы больницага алып килгәннәр икән. Гөлшәһидә шул мунча киемнәре белән үк тирләгән, пешкән көенә атка утырды да больницага китте. Тик таң алдыннан гына баланың хәле әзрәк арулана төшкәч кенә палатадан чыкты. Ул хәтсез арыган иде. Чанага утыруы булды, йоклап та китте. Бу юлы инде Әхлетдин бабай атын Акъяр урамыннан әкрен генә глидикасын сайрамыйча гына алып барды. Ак чәчәкләр. Унынчы бүлек. Хатын-кыз күңеленең серле булуы, аңлашылмавы турында гасырлар буе бәхәсләшкәннәр. Хәзер дә бу бәхәс бара, һәм кайчан да булса аның очына бер чыгарлар дип әйтүе дә кыен. Чөнки хатын-кыз күңеле беренчедән төпсез диңгез ул. Икенчедән, җирдә ничә миллион хатын-кыз булса, күңелләре дә шул хәтле төрле. Гөлшәһидә турында уйлаганда, хәзер Мансур аның турында бик еш уйлый иде. Яз сагынуларны яңарта бит. Һаман шул аңлашылмас нәрсәгә килеп төртелә иде. Гөлшәһидәнең хатын алгач, Мансур сөенде дә, көенде дә. Аңа калса, Гөлшәһидә аңа хат язарга тиеш түгел иде. Дуслык кулын сузар дип өмет итү кая инде? Соңгы тапкыр аерылышканда, Гөлшәһидәнең башта Илһамиягә, аннары Мансурның үзенә нинди нәфрәт белән карап чыгып китүен онытырга мөмкинме соң? Мансурның ул чакта әйтерсең ике күзен тырнап алдылар. Төннәр буе сызланды ул. Аңа калса, нәкъ шул минутта Гөлшәһидә аны күңеленнән мәңгегә сызып ташлады. Юк, сызып түгел, йолкып алып ташлады. Аныңча, Гөлшәһидә Мансурның уңышсызлыкларына куанырга гына тиеш иде. Илһамиянең әйтүләренә караганда, моңа бер ышанмасаң да бер ышанып та куясың бит. Хәзер Гөлшәһидә яңгура белән тәмам әшнәләшеп бара икән. Димәк, Гөлшәһидә Мансурны бигрәк тә яратмаска тиеш. Ә ул дус итеп, кайгысын уртаклашып, авырлыкларга каршы сыгылмыйча көрәшергә чакырып хат яза. Моны ничек аңларга? Бер рия яки хатын-кыз мәкере генә түгелме? Мансур үзе Гөлшәһидәгә берничә хат язды. Ләкин ул хатлар я кирәгеннән артык коры, я ниндидер елак һәм өметсез, яшик, ачу белән тулы булып чыга иде. Бу хатларны почта ящигына илтеп салырга Мансурның көче җитмәде. Язган берсен йырта барды. Күңелендә булганнарын якын дусларча гади генә әйтеп ничектер яза алмады. Көннәр үтә, эштәге кыенлыклар, күңелсезлекләр һаман өелә барган саен, Мансур үзенең чын иптәшкә мохтаҗ булуын, ул иптәшнең фәкать Гөлшәһидә генә була алуын тирәнрәк аңлый башлады. Әгәр вакыйгалар үзләренең табигый агышлары белән дәвам итсәләр, көннәрдән бер көнне Мансур самолетка утырып Гөлшәһидә янына Акъярга очып китми булдыра алмас иде. Әмма тормыш бер-берсенә омтыла башлаган кешеләрне дә еш кына әллә кайларга улактырырга кыйбат сорамый. Бу очракта да шуңа охшашлы көтелмәгән хәлләр куерып китте. Тик шунысы үкенечле иде. Моның сәбәпчесе үзе дә сизмәстән Гөлшәһидә булды. Көтмәгәндә Мансур аңардан икенче хат алды. Бу хатны Мансур кат-кат укыды. Бик тирән уйга калды. Хатта чамадан узмаган искә төшерүләрдә, сагыш та бар иде. Гөлшәһидә бер нәрсә дә вәгъдә итми. Шул ук вакытта урман яңгырашы кебек каядыр чакыра да иде шикелле. Шулай да
Хатның төп настроениесе борчылу иде. Мансур, үзем белмәгән эшләргә тыгылуым өчен зинһар гафу ит. Ләкин бу записка Диләфрүзгә генә түгел, миңа да бик серле тоела. Моны авыру кешенең психикасын белгән кеше эшләгән. Уйлап кара, авыру үзе ышанмаган хирургтан операция ясатмас өчен операция өстәленнән торып китә. Моны ул җиңел генә, үз-үзе белән көрәшмичә, газапланмыйча эшли алмый. Ул үзен күндерергә, мәҗбүр итәргә тырыша. Икләнә операция өстәленә кадәр бара. Ул һаман үз теләге белән исәпләшерләр дип өмет итә. Операция өстәле янында сине, үзе ышанган кешесен күрергә тели. Әгәр син анда булсаң, операцияны бүтән бер кеше ясаса да ултырып китмәс иде дип уйлыйм. Ахырда ул үзен алдаганлыкларын, аның теләген тупас рәвештә таптаганлыкларын күрә һәм операция өстәленнән торып китә. Операция алдыннан, операциягә барганда, ниһаять операция өстәле өстендә ятканда, ул бичара хатынның нинди газаплар кичерүен уйласаң, чәчләр үрә тора. Ә без бу фаҗиганың тирәнлеген һич кайчан аңлап бетерә алмабыз. Шулай да ул хатынның әле бер өмет чаткысы була. Ул өмет чаткысы син. Шуннан соң икенче операциягә әзерләнгәндә ниндидер мәкерле җаннар ул чаткыны да сүндерергә тырышалар. Мин бу явызлыкны ничек дип атарга да белмим, сүз таба алмыйм. Күрәсең, бу хатын искиткеч ихтыяр көченә ия булган, коткыга бирелмәгән. Ләкин бу каршы туру аңардан әйтеп бетергесез көч таләп иткән. Операция вакытында яшәү өчен көрәшергә кирәкле көчнең бик зур өлешен ул алдан сарыф иткән. Минемчә, операция алдыннан кичергән рухи газаплар хәлакәтле роль уйнаган булса кирәк. Аның йөрәге чыдамаган. Гөлшәһидәнең хатын укыганда Мансур бер туктаусыз Илһамия турында уйлады. Шулай ук бу записка аның эше микәнни? Ул бит операция ясама дип Мансурга килеп әйтте. Мансур шунда ук больницага шалтыратып Диләфрүзне сорады. Диләфрүз өенә кайтып китте дип җавап бирделәр. Шуннан соң ул аның адресын алды. Диләфрүз ерак кабанның ярына ук барып терәлгән, исеме Казанда гомер итүчеләргә дә, хәтта шушы тирәдә торучыларга да билгеле булмаган исәпсез-хисапсыз аркылы тыкрыкларның берсендә тора икән. Караңгыда, язгы пычракта, кар суларына бата чума 2-3 сәгать эзләгәннән соң гына Мансур бу аркылы тыкрыкны таба алды. Төнлә борчуым өчен гафу итегез. Сезнең белән сөйләшергә кирәк иде, Диләфрүз, диде Мансур. Керегез алайса, диде кыз аптырап. Бусагадан атлауга иң элек Мансурның күзенә җизләгән, зур корсаклы, кәкре борынлы комган, ак самавар, бизәкле чаршау һәм телевизор чалынды. Борынга майлы аш исе бәрелде. Диләфрүз фанерадан гына ясалган ян ишекне ачты. Алар бер карават сыярлык кына кып-кечкенә бүлмәгә керделәр. Әмма кызлар бүлмәсе чамасыз кысан булган чагында да кызлар бүлмәсе инде. Үзе чиста, үзе пөхтә. Өстәлдә утыртма лампа, китап, дәфтәрләр. Эшегездән бүлдердем ахрысы. Кичке институтта укыйм, Мансур абый. Дәрес әзерләп утыра идем. Өс киемегезне салыгыз, Мансур абый. Тәмам пычракка батканмын икән, диде Мансур чалбар балаклары белән ботинкаларына карап алып. Идәнегезне дә пычратам инде. Мансур киемен салмыйча гына урындыкка утырды. Башын күтәрүгә стенада Дилбәрнең рәсемен күрде. Йылмаеп төшкән. Әйе, нәкъ теге вакыттагыча хәсрәтле генә йылмайган. Хәзер озын керфекләрен сирпеп җибәрер дә, Мансурны шелтәләп нидер әйтер шикелле. Диләфрүз, диде Мансур рәсемнән күзен алмыйча. Сез мине... апагызны... Диләфрүз гомердә килмәгән, аяк өстән генә таныш булган Мансурның төн уртасында килеп чыгуына, апасының рәсеменә бик сәер карап торуына һәм тагын да сәеррәк итеп сүз башлауына чиксез гаҗәпләнеп, куркып, бармагын иреннәренә куеп әкрен генә башын чайкады. Шунда ук аның күзләре яшь белән мөлдерәмә тулды. Мансур саграк сөйләшергә кирәклеген төшенде. Гөлшәһидә ниндидер записка турында язган, диде ул. Мин дә аңардан хат алган идем. Менә ул, диде Диләфрүз, этажерка өстендәге бер китап эченнән кәгазь кисәге алып. Записка русча, хәрефләре сулга аударып язылган. Эчтәлеге шул:
Гөлшәһидә язганча. Ул Мансур рәсемгә ымлады. Сезгә бу язу турында берни дә әйтмәдеме? Юк, Мансур абый, берни әйтмәде. Мин аны соңыннан, әйберләрне алып кайткач кына күрдем. Китапны кайчан илттегез? Числосын хәтерләмисезме? Диләфрүз бераз уйланып торды да әйтеп бирде. Ул китапны апасына нәкъ иртәгә операция буласы көнне көндез илткән булып чыга. Мансур кич белән Дилбәр янына кергәндә, бу язуны ул инде укыган булса кирәк. Ихтимал, Мансурны чакыруы да шул турыда сөйләшер өчен булгандыр. Алсам ярыймы? Дип сорады Мансур. Алыгыз. Миңа Диләфрүз җизнәгез белән дә сөйләшергә кирәк иде. Аны кайдан табарга була? Диләфрүз агарынып китте. Юк, аңа күренмәгез, Мансур абый. Ул ни? Кайгысын яңартмагыз инде сез аның. Хәзер кеше төсенә керә башлады ул. Мансур башын иеп, тирән уйга чумып утырды. Аннары урыныннан торды. Төнлә килеп борчуым өчен тагын бер тапкыр гафу үтенәм, Диләфрүз. Үземә урын табалмаганга килдем. Сез мине гаепле санамасагыз да... Мансур абый, зинһар, бу турыда кирәкми. Әйдәгез, мин сезне олы урамга кадәр озатыйм. Югыйсә, үзегез генә юл таба алмассыз. Ятләр талар. Урамга чыктылар. Бераз киткәч, Мансур: "Хуҗа кардәшегезме?" дип сорады. Җизниләрнең кардәше. Юнле кешеме? Юнле дип кайткач, әле кемне өйгә керттең дип теңкәмне корытырлар. Сөйләшүебезне дә ярыктан тыңлап торганнардыр әле. Җизнигә җиткермәсәләр ярар. Мансур бу төнге дуамаллыгының Диләфрүзгә нинди күңелсезлекләр китерү ихтималын әле яңа гына чынлап торып аңлый башлады. Ләкин терсәкне тешләр хәл юк. Мансурның күңелендә бу кызга карата тирән кызгану туды. Алар туктадылар. Менә моннан зур урам башлана. Әнә тегендә трамвай тукталышы, диде Диләфрүз. Хәзер мин сезне озатырга тиешмен инде. Юк, кирәкми. Мин әле җизниләргә кереп чыгам. Әнә каршы яктагы йортның икенче катындагы зәңгәр абажурлы тәрәзәләрне күрәсезме? Җизниләрнеке. Мансур башын күтәреп, зәңгәр утлы тәрәзәләргә карады. Җизнине сутлашып йөрмәскә күндердек бугай инде. Рәхмәт, Диләфрүз. Ләкин мин әле сезне тагын бер борчырмын, Диләфрүз. Рөхсәтме? Тик өйгә килмәгез. Югыйсә мине куарлар. Больницага шалтыратыгыз. Икенче көнне Мансур Диләфрүздән алган язуны Юматшага күрсәтте. Кабахәтләр, дип кычкырып җибәрде Юматша язуны укыгач. Бир син аны миңа, эзләренә төшәрмен. Кирәк булырмы? Дип сорады Мансур. Мин бит аны Диләфрүздән бүтәннәр кулына эләкмәсен дип кенә алдым. Йыртып ташла. Нәрсә? Дип сорады Юматша. Сиңа пычрак аталар, ә син ул кабахәтләрнең гаепләре ачыла күрмәсен дип борчыласыңмы? Мансур кулын селтәде һәм тел учында торган Илһамия исемен Юматшага әйтмәде. Ак чәчәкләр. Беренче бүлек. Вакытында Илһамия пионер галстугы да такты, комсомолга да керде. 16-17 яшенә кадәр ул зур эшләр турында хыялланды. Киноактриса буласы яки берәр чит телне өйрәнеп, дипломатия өлкәсендә эшлисе, чит илләрдә буласы, сәяхәт итәсе килде. Соңыннан бу хыялларының барып чыкмавын төшенепме, әллә хыялыннан туепмы, журналистка булу турында гына уйланып йөри башлады. Хәтта фотоаппарат сатып алып, рәсем төшерергә өйрәнергә кереште. 18дә бу хыялларында читкә атты. Һәм апасы белән җизнәсенең киңәше буенча һичбер теләге булмаса да мединститутка укырга керде. Дөресрәге, аны анда сөйрәп керттеләр. Чөнки имтиханнар бирергә аның белеме дә, теләге дә юк иде.
6 ел буе ничек укыгандыр, имтиханнарын ничек биргәндер, ул үзе дә белми иде. Әмма 24-тә ул санитария врачы дипломы алып институтны тәмамлап чыкты. Кая булса ширәм җирләргә олактыруларыннан куркып, шул ук апасы белән җизнәсе ярдәмендә ашханәләр трестына санитар врач булып тиз генә уялап алды. Шуннан соң ул бик зур мәшәкатьләрдән котылган кеше кебек уф дип тынычланып, берничә ай эшләгәч тә үз исәбенә ял алып Кавказларына әйләнеп кайтты. Хезмәтен ул кергән көненнән үк яратмады. Я ничек урнаштыгыз дип сораучыларга фаҗигале итеп башын артка ташлап, иреннәрен кыйшайтып, «Ах!» дип кенә җавап бирә иде. Хәзер Илһамияның бөтен теләге, бөтен кайгы-хәсрәте удачный партия төзү, ягъни кияүгә чыгу иде. Илһамияның әти-әнисе дә бар иде, ләкин ул кече яшьтән үк үз балалары булмаган өлкән апасы тәрбиясендә үсте. Әти-әниләре Уфада урта хәлле кешеләр булганлыктан, апасы белән җизнәсенең бай һәм мул тормышына Илһамия бик кызыкты. Монда аңардан бер эштә эшләтмәделәр, чөнки өйдә асрау бар иде. Илһамия яшьтән үк апасына охшарга, аның чагына кыланырга, аның чагына киенергә тырышты. Аның сүзләренә генә колак салды. Хатын-кызга диплом югарырак кругтан кияү сайлар өчен генә кирәк, ди торган иде апасы. Һәм Фазылҗанны ничек итеп кулга төшерүен бик тәмләп сөйләргә керешә иде. Илһамия динчеләр Аллага ышанган кебек апасына ышанды. Аны бик акыллы, бик булдыклы, бик бәхетле итеп санап килде. Ул апасының бәхете ниндидер нык гранит нигезгә таянган, бер нинди сынауларга да бирешмәс дип уйлый иде. Хәзер апасы белән җизнәсе аерылышкач, Илһамия апасының фәлсәфәсе дә, бәхете дә комга корылган булганлыгын ачык күрә иде. Дөресен әйткәндә, аларның семья тормышлары элек тә булмады инде. Тик Илһамия генә моны күрергә теләмәде. Апасы белән җизнәсе икесе бер түбә астында яшәсәләр дә, җаннары бергә кушылмады. Икесе ике ярты булып кала килделәр. Хәзер Илһамия үзенең дә киләчәге шундый булмагае дип бик курка иде. Ләкин ул узак уйланырга ялкаулана. Менә кем дә булса аның өчен уйласа, кем дә булса бәхетне тәлинкәгә салып аңа китереп бирсә, шатланыр иде ул. Апасы китмәсә, бәлки, моны эшләр дә иде. Сиңа дип чамалап тоткан егетем бар дип ничә әйткәне бар иде аның. Ә хәзер үзеңә чабарга туры килә инде. Һәм моны бик ашыгыч эшләргә кирәк. Чөнки җизнәсе яңадан өйләнеп куйса, Илһамиягә ишек күрсәтүе мөмкин. Төскә биткә, буйга сынга Илһамия ямьсез түгел иде. Шуның өстенә матур гына чытлыклана да белә. Поклонниклары да юк түгел. Тик үзеннән 15-20 яшькә олы кешеләр. Кайсы гомерлек буйдак, кайсы хатынын аерган я хатыны өстеннән йөри. Үз тиңнәре Илһамиягә чынлап торып карамыйлар иде. Шуңа күрә Мансур кайтып төшкәч, Илһамияның бәхет капусы ачылып киткәндәй булды. Ул хәтта үзен дә аптырашка калдырган бер кыюлык белән егетне ауларга кереште. Җизнәсен дә эшкә җикте. Илһамияның үз исәбе буенча ул инде максатына ирешә дә язды бугай. Ул әкренләп туй хәстәрендә күрә башлады. Икенче яктан, яңгыра балдызын бик кыерсыта икән дигән хәбәр дә таратты. Монысы аңа үзен гайбәтләрдән аралау өчен кирәк иде. Ни әйтсәң дә, ул җизнәсе белән бер квартирада тора. Әллә нинди сүз чыгарулары мөмкин. Мансур кайтканнан соң Илһамия юк йомышны бар итеп Таһировларга бик еш йөри башлады. Кайчак ул үзен инде бу семья кешесе итеп тә исәпли. Аларның зур квартираларында үзенчә тәртип урнаштырырга әзерләнә иде. Балага артык исе китмәде. Әбисе бар икән, авыл һавасы кирәк дигән булып, шул әбисенә озатырга булыр. Ләкин Илһамияның шатлыгы, кысыр чәчәк шатлыгы кебек кыска гомерле булды. Әллә артыграк кабаланып эшне бозып җибәрдеме? Әллә Илһамия белмәгән бүтән сәбәпләр бар идеме? Башта аңа карата юньле генә кыланган Мансур соңга таба Илһамиядән ачыктан-ачык кача башлады. Телефонга чакырса, өйдә юк дип әйттерә. Эшләгән җиренә шалтыратса, ашыгыч эшләрем бар дигән була. Илһамия үпкәләп тә карады, шелтәләде дә, ләкин Мансур буларның берсен дә колагына элмәде. Әллә бар Илһамия дөньяда, әллә юк. Мансур белән җизнәсе арасындагы хәлләрне белгәч, Илһамия мәсьәләне үзенчә аңлады. Җизнигә үч итеп миңа карамый икән бу. Җизнәсенә ачуы килде. Башта үзенең хәлен уйлап тыелыбрак торды.
Ләкин бер көнне юк кына бер сәбәптән җеннәре кузгалып, өйдә чын-чынлап өермә күтәрде. «Син апаның гына түгел, минем дә бәхетемне җимердең!» дип кычкырды ул җизнәсенә. «Синең аркада Мансур миңа ят күз белән карый башлады!» Элегрәк Яңгура Илһамия белән Мансурны кавыштыру турында күп сөйли торган иде. Бүген ул балдызы алдына килде дә, баш бармагы белән аның нәни ияк өчен күтәрә төшеп, күзләренә карады. «Нарасый бала, аның гомумән сине яратканы булдымы?» дип сорады. Аның күзләре салкын, рәхимсез иде. Шул өшеткеч күз карашы, шул мәрхәмәтсез соравы белән ул балдызын телдән яздырды. «Нарасый бала син, балдызкай, нарасый бала. Сүзеңне дә үлчәвен белмичә сөйлисең. Дипломлы врач кешегә мондый бер катлылык, ачыграк әйтсәк, ярты юләрлек килешми. Ләкин...» Яңгура ике кулын артына куеп арлы-бирле йөренә башлады. «Ләкин сиңа уйлап сөйләшергә бик вакыт, балдыз». «Угрожать итмә, пожалуйста», диде Илһамия, трагик рольләрне уйнаучы артистка шикелле кулларын сындыра-сындыра. «Мин апа түгел. Телим икән, бүген чыгып китәм. Көнем сиңа калмаган әле». «Бу сүзләреңне дә иртәгәгә сакла, балдызкай», диде Яңгура аңа, һаман арлы-бирле йөренә. «Югыйсә, соңыннан кайтарып алулары бик читен булыр. Мансур миңа эштә достойный противник. Шәкәшәбез икән, анысы безнең үзебезнең эшкә каршылыкларыбыз бәрлеше генә». Бу кадәресен Фазылҗан Яңгура рияланмыйча әйтте. Үзе ясарга батырчылык итмәгән. Башкалар алдында төрлечә сөйләргә мөмкин, әмма үз-үзеңне алдалап булмый. Әйе, үзе ясарга батырчылык итмәгән операцияне Мансур уңышлы башкарып чыккач, Яңгура шушы фикергә килде. Хикмәт шунда иде. Теге Павел Данилович Самуил Абрамовичның чакыруы буенча операция ясарга дип килгәч, тоткан да кырт кистереп әйткән. Операцияне Мансур ясый, без Юматша белән ассистентлар. Һәм Мансур операцияне бик оста ясаган. Хәзер авыру терелеп килә инде. Фазылҗан аны үзе берничә тапкыр карады. Ни дисең? Акны кара дип әйтеп булмый. Яңгура әлбәттә Павел Даниловичның ролен киметми иде. Шундый зур белгечнең һәр минутта ярдәм итәчәген белеп тору яшь хирургка никадәр көч һәм ышаныч биргәнен дә аңлый. Ләкин булдырырдай гына булдыра ала дигән нәрсә бар бит әле. Илһамия буларны белми. Ул диван почмагына сыенып, бик кызганыч кыяфәттә күз яшен сөртеп утыра иде. Бизәнгән кешеләргә елау бик хәтәр. Илһамияның йөзе морҗа чистартучы йөзенә охшый башлады. Яңгура аңа карап көлемсерәп куйды да: «Әллә берәр акыллырак кызый табылганмы үзенә?» дип сорады. «Кыз булса, бу кадәр гәрьләнмәс идем әле», диде Илһамия бик зәһәр итеп. «О, хатынмы ни әле? Хатыннар бу мәсьәләдә күп мәртәбә тәҗрибәлерәк, усалрак шул. Алайса, эшең беткән икән». «Алай әшетелләнмә, җизни. Тел очыңа төер чыгар», диде Илһамия җизнәсенең битенә песи шикелле тырнаклары белән ябышырга әзерләнгәндәй. «Ул хатын синең дә муеныңны сындырыр әле». «Минем?» дип кайтарып сорады Яңгура. «Мин монысын аңламыйм, балдызкай». Илһамия аңа иң башы аша күз кырыйлары белән генә карап алып: «Бу нарасый бала син уйлаганча ук сукыр түгел?» диде. «Аңа кайбер нәрсәләр билгеле?» «Мәсәлән?» дип сорады Яңгура капыл артына әйләнеп. «Мәсәлән, бер чибәр хатынны рестораннарга алып баруларың, эшләгән җиренә машинаңда озатып куюларың». «Илһамия!» дип кычкырды Яңгура кара көеп. «Ни сөйләгәнеңне чамала? Син миңа хатын да чорт та түгел. Минем шәхси тормышыма тыгылма». Илһамия башын түбән исәдә, күзләре һаман зәһәр йылтырый иде. Ул аткан угының җизнәсенең йөрәгенә туры барып кадалуын шунда ук сизеп алды. Чыннан да Яңгура ничектер сыгылып төшкәндәй булып кабинетына кереп китте. Гөлшәһидәне беренче тапкыр күргәннән бирле аның җан тынычлыгы югалган иде. Аерган хатынына ул яратып түгел, исәп буенча гына өйләнде.
Гомумән, ул яратышу дигән нәрсә юк нәрсә. Ул тән белән күңелнең ширле бер чагы гына. Ә югары мәхәббәт бары тик тиле шагыйрьләр уйлап чыгарган бер алдавыч шар гына дип исәпләйде. Ул алдавыч шар тыштан бик матур булып күренгәнгә, шагыйрьләр аны үзләре уйлап чыгарганлыкларын онытып, 1000 еллар буе аңа мәдхия укып дәрвишлек итәләр. Ул мәҗнүн шагыйрьләрнең барысының да талакларын кисеп ташлыйсы иде. Аннары мәхәббәт турында сайрап карасыннар иде. Ләкин Яңгураның үзенең дә гаҗәпләнүенә каршы, Гөлшәһидә аның күңелендә зур урын алды. Аңарда моңарчы татымаган көчле, якты тойгы уянды. Яңгура башта бу тойгыга да тән белән күңелнең ширле бер чагы, узгынчы бер кичереш дип кенә караган иде. Логикага һәм акылга каршы туган нәрсә озак яши алмас, микроблары тынычланыр да басылыр дип көтте. Ләкин тойгысы узгынчы түгел иде. Әмма теге чакта ачыктан-ачык эш итәргә иртәрәк иде әле. Хатыны белән дә ара тәмам өзелеп бетмәгән иде. Ул юха елан башын иеп кенә китеп бармады бит. Яңгураның җилеген суырды, ә Яңгура скандалны илгә чыгармас өчен күп нәрсәгә риза булырга мәҗбүр иде. Эшендә дә ел мәшәкатьле булды. Шуңа күрә эчке хисләргә аның әллә ни вакыты да калмады. Әмма карлар эри башлагач, аның хисләре дә кытырырга тотынды. Бары тик юлларның үзек булуы гына аны беркадәр вакыт Гөлшәһидә янына барып кайтудан тоткарлап торды. Һәм күрәсең кичекте. Яңгура читлектәге борчылган җәнлек кебек ишекле төрле йөренде. Аңа бик бөркү булып китте. Ә форточканы ачарга дип үрелгәндә, теге вакытта Әбүзәр абзыйдан алган ялангач хатын сурәтле вазаны тәрәзә төбеннән ялгыш төшереп җибәрде. Күпмедер вакыттан соң Фазылҗан балдызы утырып калган бүлмәгә чыкты. Илһамия анда юк иде. Яңгура балдызы тора торган бүлмәнең ишеген шакыды. Аның чәче тузгыган, күзләре кыргыйланган, галстугы кыйшайган иде. Ул Казандамыни? Дип сорады. Илһамия сүз кем турында барганлыгын шунда ук төшенеп, юк, авылда, дип үртәп җавап бирде. Ә хәбәрләр кайдан? Фатихәттәй сөйләде. Гел хатлар алышып торалар ди. Әбүзәр Гиреевич аны Казанга алдыру өчен министр яныннан чыкмый ди. Министрның секретаре минем подругам. Ох, диде Яңгура ике кулын юмарлап. Менә ул достойный противник, дип янә мыскыллады Илһамия. Молчи, дура, дип кычкырды Фазылҗан. Ә тышта шау-гөр килеп, беренче яшенле яңгыр коя иде. Ак чәчәкләр. Унөченче бүлек. Ни тырышуына карамастан, Юматша мәрхүмәнең китабы эченнән табылган записканың кем тарафыннан язылуын әле һаман ачыклый алганы юк иде. Бу хәл егетне чамасыз борчый. Мансур исә моны бөтенләй кирәксез эш дип карый. Эзләшүдә катнашмый иде. Былтыр яуган карны быел эзләүдән ни файда дип, Юматшаны да бу эштән туктатырга маташты. Юматша аны яңаклавын яңакламады, ләкин ызгышкан чаклары бер генә булмады. Дөресрәге, Юматша дустын яманлыкка күз юмасың, принципиальлектән качасың дип гаепләде. Мансурны аңлавы читен иде. Кеше ничектер икегә бүленеп яши кебек. Эштә бер төрле Мансур, больницадан тыш икенче. Мансур хирург Юматшага аңлашыла. Кыю да, сак та, кирәк икән тартыша да, сугыша да. Ә Мансур шәхес, Мансур кеше аңа һич аңлашылмый. Канатлары салынган, башы иелгән. Күңелендә нинди уйлар, нинди теләкләр шайтан белсен. Теге чакта иң хәтәр минутларда Мансурга ярдәмгә килгән Татьяна Степановна да аны торгынлыктан чыгару өчен күп тырышты. Яхшылап та, үгетләп тә, дусларча кызганып та, ниһаять өлкәннәр кебек әрләп, орышып та карады. Юк,
Мансур барыбер рух төшенкелегеннән кутыла алмады. Әбүзәр абзый да Мансурның сөмсерләре коелып йөрүен күрә иде. Бер көнне Мансур эштән кайтып караңгы чырай белән башын иеп утырганда, ул аңардан: «Авырулар арасында да син шулай балтасы суга төшкән агай кебек йөрисеңме?» дип сорады. «Мин кайда да бер кеше инде, дәвәти», диде Мансур башын күтәрмичә генә. «Кая барсам да кара күләгәм үзем белән». «Кара күләгәң», диде Әбүзәр абзый кабатлап. «Ә син, туганкай, бу кара күләгәң авыруларда да кара уйлар тудырыр дип уйламыйсыңмы? Моннан 45 еллар элек бер көнне мин больницага сакалымны кырмыйча килдем. Кәефем бозылган чак булгандыр. Мәрхүм Казимбек мине коридорда туктатты да, кесәсеннән 15 тиен акча чыгарып учыма төртте. «Марш парикмахерга! Сез үзегезнең врач икәнегезне оныткансыз», диде. Белсәң иде, бу миңа ничек тәэсир итте. Әле дә ул 15 тиен учымны яндыра кебек. Мин бөек Казимбеккә үпкәләмәдем, чөнки ул 1000 тапкыр хаклы иде. Мансур дәвәтисенә туры итеп карады. Карт профессор чыннан да аңа бик авыр икәнлеген төшенде. Ул аның иң башына кулын салды һәм әкрен генә үзеннән этеп җибәрде. «Уян, дустым, бүтән барлык профессия кешеләре ничек теләсәләр шулай яши алалар. Аларга беркем бер сүз әйтми. Чөнки аларның башкаларда, башкаларның аларда эше юк. Ә врач ул үзе өчен генә яшәми. Ул барыннан да элек башкалар өчен яши. Үз кайгысы чыдый алмаслык булса да, аның җибәргә хакы юк. Ул бөек артист булырга тиеш. Беләсеңме, мин Николай Максимович Любимовны ни өчен яратам?» дип кинәт сорап куйды профессор һәм артистның стенадагы рәсеменә карап алды. Чын артист булганы өчен. Шундый вакыйга хәтеремдә. Күптән инде, әле Николай Максимович сәхнәдә җилбәзә Хлестаковны уйнаган елларда булды бу хәл. Искиткеч итеп уйный Николай Максимович ул көнне Хлестаковны. Тамашачыларның көлә-көлә эшләре ката. Ә үзе тәнәфес сайын миңа телефоннан шалтыратып, йылы-йылы хатынының хәлен сорый. Хатыны үлем түшәгендә. Тамашачыларның берсе дә аның күңелендә нинди газап булуын сизми. Соңыннан бу турыда махсус белештем. Залда минем дустым профессор Миславский да булган. Сөйләп биргәч, аның да исе китте. Без бүген артистның кәефе бик шәп икән дип уйлаган идек, диде. Чын врач та шулай булырга тиеш, Мансур. Бу, беләсең килсә, сәнгать. Бик читен, әмма бик кирәкле сәнгать. Моның өчен сиңа соңыннан берәү дә рәхмәт әйтмәс. Хәтта синең шундый сәнгатькә ия булуыңны белүче дә булмас. Әмма врач өчен телдән әйтелә торган рәхмәтләргә караганда әйтелмәгәне кайчак артыграк. Тыңлыйсыңмы мине? Тыңлыйм, дәвәти. Мин акыл өйрәтергә яратмыйм, Мансур, үзең беләсең. Монысы ихтыярсыздан килеп чыкты, гафу ит. Артык дулкынлансам, туарылып китәм. Картайган монда ахрысы, картлар күп сөйли. Авыр безнең хезмәт, туганкай. Ләкин аннан матур, аннан кешелекле хезмәт бармы соң? Мә, ука. Мансур дәвәтисенең тавышындагы горурлыкка гаҗәпләнеп, ул сузган газетаны кулына алды. Авыл врачының батырлыгы дип укыды ул шактый зур очеркның башын. Һәм шунда ук аның кем турында икәнлеген аңлады. Бер секунд эчендә аның күңелендә көчле өермә булып алды. Ул эсселе-суыклы булып китте. Акъяр больницасы. Төне буе врач авыруның гомерен саклап калу өчен көрәшә. Тып-тын. Тик авыру гына ара-тирә ыңгыраша. Аның хәле бик авыр. Баш очында хатыны утыра. «Сула, бәгърем, сула инде, җаным», дип пышылдый хатын. «Мине таныйсыңмы, Хәсән? Бу ләләң иш». Гөлшәһидә тагын нинди дару бирергә мөмкин дип уйга калып, тәрәзә янында басып тора. Ачык форточкадан дымсу һава керә. Яз. Акъяр суында бозлар ярылган тавыш ишетелә. Иртәгә бөтен авыл халкы ташу карарга төшәчәк. Гөлшәһидә тиз генә авыру янына килә. Хатын аның кулына ябыша.
Зинһар, коткарыгыз, Гөлшәһидә. Бигрәк яшьли. Гөлшәһидә аны култыклап коридорга алып чыга. Үзе яңадан авыру янына керә. Шулай төн көнгә, көн төнгә ялгана, ял да, йокы да юк. Аннары Акъяр колхозының ерак фермаларыннан радиограмма килеп төшә. Сыер савучы хатын бик каты авырып киткән. Ул арада колхоз председателе дә йөгереп килеп җитә. Нишлибез, Гөлшәһидә, ди. Юллар өзек. Ат белән дә, машина белән дә барыр хәл юк. Хәле бик авыр. Үлә инде дигәннәр бит, Гөлшәһидә, ди колхоз председателе. Әле былтыр гына өйләнешкәннәр иде. Гөлшәһидә райкомга, Казанга шалтырата. Тиз генә вертолет җибәрүләрен үтенә. Менә Гөлшәһидә вертолетка утырып оча. Менә ул җеп баскычтан җиргә төшә. Газетада Гөлшәһидәнең рәсеме дә бар иде. Мансур аңа бик озак карап торды. Үзенең беренче тапкыр самолет белән авыру янына очулары күз алдына килде. Илмира исенә төште. Шуннан ул ике кулы белән башын кысып, үз бүлмәсенә кереп бикләнде дә уйга чумды. Икенче көнне кич ерак Кабан буендагы аркылы тыкрыкка китте. Диләфрүзнең үтенечен истә тотып, ул аларга туп-туры барып кермәде. Урамда гына көтте. Ләкин ул көнне Диләфрүз урамда күренмәде. Шуннан соңгы кичләрдә дә Мансур аны очрата алмады. Әллә бер хәл булдымы дип тә борчыла башлаган иде. Бүген Бауман буйлап барганда Диләфрүз үзе аның каршына килеп чыкты. «Исәнмесез, Мансур абый?» – диде ул кул биреп. «Әллә берәрсен көтәсезме?» Мансур Диләфрүз белән бик ягымлы итеп күреште. Аннары көткән кешем үзе килеп чыкты дип елмаеп, кая булса халык азрак җиргә барыйк дип үтенде. «Әйдәгез, Батан бакчасына барабыз», – диде Диләфрүз уйлап та тормастан. Батан бакчасында төрле кошкортлар белән җәнлекләрне тамаша кылып йөри торгач, алар тәвис кышлары читлеге алдында туктадылар. Халык бик күп, читлеккә якын да барырлык түгел. Ак тәвисларның берсе озын койрыгын җәеп җибәргән икән. Халык таң калып шуны карый икән. «Эй, күрә алмыйм бит», – дип Диләфрүз дә өзгәләнә башлады. Мансур беләгендәге плащын иң башы аркылы ташлады да, «Әйдә күтәрим», – диде. Буй җиткән кыз өчен бу яхшымы түгелме икәнен уйлап та тормыйча, Диләфрүз күз ачып йомганчы Мансурның иң башына баладай менеп утырды. «И, нинди матур, җаным!» – дип шатланып кычкырып җибәрде ул. Алар караңгы төшкәнче бакчада йөрделәр. Тып-тын җылы кич иде. Күзгә күренмәгән тоҗым җепләре йөзгә сарылып аз гына кытыклап алалар. Кышкырт көндезге җанланудан тынып, ояларына пысты. Читлекләр бушап калды. Тик көне буе күзләрен йомып, суфый кебек йокымсырап утырган ябалак кына, караңгы төшүгә уянып, сары күзләрен йылт-йылт иттерә башлады. Ямь-яшел агач яфраклары каралды. Фәкать электр утлары бар урыннарда гына алар һаман карасу яшел булып күренәләр. Халык инде бульвардагы кебек парлашып аллеялар буйлап йөри. Сөйләгән сүзләре дә Батан бакчасыннан бик еракта. Әмма Диләфрүз бакчада күргәннәреннән һаман аерыла алмады. Ул бигрәк кышкырт ярата икән. Шуар каурыйлы эреле-ваклы тутый кышларга ул исе китеп карап торган иде. Хәзер шушы кышлар яши торган ерак илләргә бер барып кайтсаң иде дип хыяллана. Мансур бу бер катлы, баладай саф җанлы кыз янында үзенең эчке газапларын онытты. Күп сөйләде, көлде, шаяртты. Урамга чыгуга Диләфрүзне әйтерсең алмаштырдылар. Ул инде көлми, теге яки бу нәрсәгә сокланып, баладай йотлыгып сөйләми башлады. Уйчанланды, йөзен моң басты. Мансур да ничектер үзеннән үзе тынды. Зәңгәр утлы тәрәзәләр турысына җиткәч, алар икесе дә сүз куешкан төсле шып туктадылар. Ачык тәрәзәләрдән урамга күңелле җыр сибелә иде. Мансур гаҗәпләнеп Диләфрүзгә карады. «Жизни өйләнә. Бүген туе», – диде Диләфрүз башын иеп. «Туй? Ничек инде? Әле моннан 2-3 ай гына элек хатыны хәсрәтеннән юләргә сабыша язган, докторны да суям, үзем дә суелам дип дулаган ир бүген инде өйләнәме? Ирләрнең кайгысы махмыр гына икән», – диде Диләфрүз әрнеп. «Кыланалар гына икән алар. Жизни апага кабер ташы да куйдырмады. Ходай каршында ташлысы да, ташсызы да барысы бер ди. Миңа 40 көннән үк өйләнергә яраган ди. Янәсе, озаграк өйләнми торып,
Апага ниндидер яхшылык эшләгән әле. Балаларны бик кызгана Мансур абый. Ул мискеннәргә хәзер көн бетте инде. Үги ананың иң яхшысыннан да кызгын тавышы килә диләр. Мөмкинлегем булса, шул балаларны үземә генә алып тәрбияләр идем. Мансур электр тогы бәргән кебек калтыранып китте. Артык озатмагыз, диде Диләфрүз саубуллашырга кулын сузып. Туйга бармас өчен нишләргә белми аптырап йөргән чагымда, сез очрап күңелемне бераз ачтыгыз. Актавысларны күрсәтүегез өчен бигрәк тә рәхмәт. Сез китәсез? Диде Мансур ни әйтергә белмичә. Булай да озак йөрдек. Өйдә эшем дә бар. Диләфрүз. Мансур абый, зинһар, тотмагыз инде мине. Һәм Диләфрүз йөгереп китеп барды. Менә Мансур җәйге төннең сыек караңгылыгына чумган урамнар буйлап бер үзе кайта. Күңелендә ниләр ташуын ул үзе дә рәтләп белми. Ләкин бу кичне ул бушка үткәрмәде кебек. Нәрсәдер тапты кебек. Кабанның суы кап-кара. Шул кара суда яр буе утлары алтын баганалар булып чагылып, күлгә әллә нинди серле төс бирәләр. Буш трамвайлар шаулап узалар. Гранит һәйкәл булып баскан шагыйрь тынып барган шәһәргә уйчан гына карап тора. Ак чәчәкләр. Үндүртенче бүлек. Фатихәттәй базардан күңелсез хәбәр ишетеп кайтты. Имеш, профессор Яңгураны бик каты кыйнаганнар, үләргә ята ди, тәмам шишенгән ди. Мәдинә ханым шунда ук ире Әбүзәр абзыйга шалтыратты. Хәлен белеп кайтуны үтенде. Профессор бу хәбәргә бик үк ышанып бетмичә, Мансурдан гына сорарбыз дип сүзне өзде. Ләкин Мансурдан алда котлары очкан Илһамия килде. Ул кайдадыр командировкада булган, бүген генә кайтып төшкән. Кайтуына шул хәл. Җизнәсенең йөзе менә булай дип ул ике кулы белән күрсәтте. Ул арада Мансур да кайтып керде. Илһамия аңа эшләпәсен салырга да ирек бирмичә, «Җизнине харап иткәннәр», диде. Мансур исе китмичә генә башын чайкады. «Ышанмыйсыңмыни?» дип сорады Илһамия күзләрен зур итеп ачып. «Син аның кая барганын беләсеңме?» «Юк, белмим. Миңа килеп әйтүче булмады». «Ул Гөлшәһидә янына барган. Ул аңа өйләнмәкче?» дип ярсып кычкырды Илһамия. Мансурның йөзендә бер генә тамыры да селкенмәде. Мыскыллы, тыныч тон белән «Бик әйбәт, туйга барырбыз», диде. Илһамия аптырап калды. Җизнәсе Гөлшәһидәнең Мансур белән хат алышуын гына ишеткәч тә ничек шашынган иде. Илһамия Мансур да шулай кытырыр дип көткән иде. Тәэсире көчлерәк булсын өчен ул юри фаҗигалерәк итеп әйтте дә бит. «Барыгыз, Дәвани янында әзрәк тынычланыгыз», диде Мансур Илһамиягә. Үзе кухня ишеге төбендә басып торган Фатихәттәйгә борылып, «Илһамиягә су бирегез», диде. Юынып, киемен алыштыргач, Мансур әвәлгечә тыныч, хәтта бер кадәр ваемсыз кыланып залга узды. Илһамия диванда Мәдинә апа янында утыра иде. «Миңа Юматша барысын да сөйләде», диде Мансур Мәдинә ханымның борчылып соравына каршы. Алар Самуил Абрамович белән икәүләп Фазылҗан Җангирович янында булганнар. Куркыныч нәрсә юк. Әзрәк нервлары уйнап алган. Һәм корт чаккан. «Көлмә, Мансур! Аның Гөлшәһидә янына баруы хак. Моны ул үзе әйтте. Нигә син моңа бер дә реагировать итмисең? Нигә көнләшмисең?» дип бөтенләй икенче тавыш белән сорады Илһамия. Мансур әкрен генә йылмаеп урыныннан торды. «Сез мине реагировать иттереп, көнләштерер өчен килдегезмени?» «Юкка маташасыз, Илһамия». «Мансур, не смей со мной так разговаривать!» «Менә нәрсә, Илһамия», диде Мансур җитди итеп. «Гөлшәһидәнең үз башы бар. Теле икән Фазылҗан Җангировичка, теле икән башка берәрсенә чыга». Фатихәттәй Мансурга карап бик озак башын селекте.
Тиле дә тиле, син дә тиле, диде. Үз бәхетеңә үзең күз йомасың. Үз бәхетеңә дип, Мансур Диләфрүз турында уйлады. Юк, аның карарын хәзер берни дә какшата алмый инде. Ул кухняга чыкты, аяк өстән генә тамагын ялгады һәм Фатихат тәйгә «Тегене әзрәк сөйләштерегез» дип пышылдады да эшләпәсен алды. Фатихат тәй була ул дигәндәй, уң кашын сикертеп куйды. Ә Илһамия Мансур кайда югалды дип сорагач, шатлыгын аз гына да яшермичә, ир башы белән җыен карчык арасында утырмас инде, киенде дә китте, диде. Кояш әле шактый югары, көн эссе, койма буйларында яшел чирәм, әмма юллар тузанлы. Шул тузан эчендә ялан тәпиле малайлар чабышып уйнап йөриләр. Аларга дөньяда шуннан да матуррак почмак юк. Соңыннан, дәү булгач, тормыш аларны нинди генә җирләргә ташласа да, кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем дип, нәкъ менә шушы почмакны сагынырлар алар. Диләфрүз ничек каршы алыр? Телефоннан кунакка барам дигәч, бик аптырап калды. Кил дип тә, килмә дип тә әйтә алмады. Соңгы тапкыр алар моннан 4 көн элек очрашканнар иде. Апагызның балаларын еш күрәсезме? Дип сорады Мансур. Ничек торалар? Торалар инде. Берсен каядыр авылга алактырмакчылар, икенчесен интернатка бирергә йөриләр. Әтиләре шуңа ризамыни? Ул инде хәзер Мансур абый бөтенләй башка кеше. Әйтерсең элекке җизнидә түгел. Бер көнне өйләренә барып керсәм, балалар елашып утыралар. Әтиләре кыйнаган. Балаларның бергә буласылары килә икән. Мине күргәч кочагыма ташландылар. Бала булсалар да аңлыйлар бит алар, Мансур абый. Мансур күзләрен зур итеп ачып эндәшми утырды. Аннары кинәт Диләфрүзнең беләгеннән тотып әсәрләнгән тавыш белән «Сез аларны бәхетле итәргә теләр идегезме?» дип сорады. Үзе үз соравыннан курыккан кеше кебек калтыранып китте. «Әгәр бу эш минем кулымнан килә торган булса», дип җавап бирде Диләфрүз чын күңелдән. Шуннан соң Мансур 4 көн, 4 төн уйланып йөрде дә, катгый бер фикергә килеп, Диләфрүз янына барып үзенең актыккы сүзен әйтергә булды. Менә шул ният белән ул бүген өйдән чыкты. Әнә Диләфрүз үзе дә килә. Күзләре әллә каян нур сибәләр, иреннәре шаян елмая. Бер борчылу, бер каушау юк йөзендә. Ә бит ул Мансурның нинди ният белән килүен белергә тиеш. Кыз кеше ничек шулай тыныч була ала икән? Диләфрүз, бу юлы да кая булса барыйк, диде Мансур аның бәләкәй кулын ычкындырмыйча. Диләфрүз үзе дә аны тартып алмады. Кунакка килгән кешене өйгә алып керәләр, диде ул. Рәхмәт, берәр бакчага кереп утырсак. Монда аның бакчасы да юк бит, Мансур абый. Парк ерак, аннары анда кеше дә бик күп. Базардагы шикелле тыгылган. Әллә кабан буена гына төшәбезме? Менә алар күл ярында яшел чирәмдә газета җәеп утыралар. Диләфрүз кул астына эләккән вак ташларны алып күлгә ташлый да, су өстендәге түгәрәкләргә уйчанланып карап тора. Кайчак ниндидер уйларына җавап иткәндәй, үз алдына елмаеп та куя. Кайчак карашын еракка, күл аръягына төби. Мондый минутларда аның күзләре ачылып, алардан нур сибелгәндәй була. Ул Мансурның сүз башлавын көтә, ләкин дулкынлануын, сабырсызлануын сиздерми. Мансурга киресенчә, дулкынлануын яшерү читен. Ул кыю булырга, ярып салырга дип килгән иде дә, минуты җиткәч, тотлыгып калды. Аның күз алдында кайдадыр еракта, томан эчендә Гөлшәһидә моңсу гына басып тора иде. Тукта, кайдан килеп чыкты әле ул? Мансур бит аны оныттым дип йөри иде. Диләфрүз зуррак таш алып күлгә ераккарак ташлады. Су өстендәге түгәрәкләр дә зуррак булып калыктылар. Ләкин ул түгәрәкләр берсе эченнән икенчесе туа һәм берсе артыннан икенчесе югала баралар. Бу түгәрәкләрдән чыгу мөмкин түгел. Ә Мансур белән Диләфрүз шуннан чыгарга тиешләр. Мансур уйга калды. Кылт итеп казанка буе исенә төште. Ул чакта Мансур үзе суга таш ырды. Ул чакта да су өстендә шундый ук түгәрәкләр хасил булды. Мансур Гөлшәһидә түгәрәкләре. Мансур ул түгәрәкләрдән нинди җиңел чыкты. Чыкты микән? Бәлки, берсеннән, икенчесеннән чыккандыр, ләкин ул түгәрәкләр җиһандагы радио дулкыннары кебек бетәсе түгел бит. Инде булары яңа,
Мансур Диләфрүз түгәрәкләре. Алар да һаман зурая баралар. Һәм Мансур белән Диләфрүзне чыгармаслык итеп үз эшләренә яшерәләр шикелле. Юк, күзне юмарга да барысын да онытырга. Югыйсә, Диләфрүз, диде Мансур, ниһаять үзенең эчке көчсезлеген җиңеп. Шул чакта йөзенә беренче яңгыр тамчысы тамды. Ни өчен чакырганымны беләсезме? Беләм дә, белмим дә, Мансур абый, диде Диләфрүз бик гади генә әйтеп. Икенче яңгыр тамчысы Диләфрүз йөзенә тамды. Ләкин булар әле адашкан тамчылар гына иде. Мансур башын кыйшайта төшеп, болытларга карап алды, көрсенде. Алдан уйлап, тәртипкә салып килгән сүзләре онытылды. Инде ни әйтергә бу тилмереп көткән кызга? Мансур тагын балалар турында, аларның рәхимсез әтиләре турында сөйләп китте. Үзенең ул мескен балалар каршында мораль бурычлы булуын, ничек тә булса аларның язмышларын җиңеләйтәсе килгәнлеген әйтте. Аннары Диләфрүзнең аңардан бөтенләй башка сүзләр көтүен аңлап булса кирәк, тагын сүздән туктады, күзләрен йомды. Тагын сөйләп китте. Ләкин аны аңлавы читен иде. Мөгаен ул үзе дә ни сөйләгәнен рәтләп төшенми иде. Ничектер шулай килеп чыкты. Мансур яшь врачлар кичерә торган күп нәрсәне, беренче уңышсызлыклардан соң үз-үзенә ышанып бетмәү, курку, аптырау, хирургиядан, гомумән медицинадан күңел бизү һәм башка шуның кебек кыенлыкларны вакытында башыннан үткәрмәде. Вакытында тиешле сынау узмады, чыныкмады. Соңга калган һәр нәрсә күрәсең авыррак була. Һәм Мансур беренче җитди сынауга очрау белән үк аптырап калды. Шамадан артык вөҗдан газабына бирелде. Тәмам буталып бетүен һәм әйтәсе сүзен әйтә алмый калуын сизеп, Мансур Диләфрүзнең ике беләгеннән тотып, бик әсәрләнеп, ләкин без моны икәү бергә булганда гына, аңлыйсызмы минем ни әйтергә теләгәнемне, Диләфрүз? Дип сорады. Диләфрүз күзләрен зур итеп ачып, беренче тапкыр аңа төбәлеп карады да, башын иеп ике кулы белән йөзен каплады. Мансур аны бер кулы белән кочып үзенә таба тарта башлады. Диләфрүз каршылык күрсәтмәде. Ничектер күгәрчен кебек тынып калды. Чак кына калтыранды. Кинәт ул йөзеннән кулларын алды, аз гына читкә тайпылды. Мөлдерәмә яшь белән тулганга тоныклана төшкән зур күзләрен яңадан Мансурга төбәде. Алар хәзер кырыс карыйлар иде. Сез артык зур корбаннар таләп итә торган юл сайлагансыз түгелме, Мансур абый? Дип сорады ул әкрен генә. Әйе, Диләфрүз, диде Мансур. Ләкин башка юл юк. 2 яшь гомерне коткару өчен 2 яшь гомерне корбан итү. Диләфрүз гүя бу сүзләрне үз алдына әйтә иде. Бүтән юл юк, Диләфрүз. Кыз гүя аның сүзләрен ишетмичә, һаман үз алдына сөйләнгәндәй дәвам итте. Корбан бирү кыен эш түгел. Ләкин шуның бәрабәренә нәрсә алабыз? Ул балаларны бәхетле итә алырбызмы? Безнең илдә бөтенләй ят балаларны да тәрбиягә алып бәхетле итүчеләр бик күп бит, Диләфрүз. Беләм, ләкин алар башка. Алар үз-үзләрен корбан итмиләр. Мин сезне төшенеп бетмәдем, Диләфрүз. Диләфрүз башын иде дә тагын шундук күтәрде. Монда килгән чагында мин сездән, Диләфрүз иреннәрен тешләде. Хәзер, диде ул күз яшен йотып. Сез мине, Мансур абый, бер дә, сез минем турыда кеше итеп уйламыйсыз да. Сез үз вөҗданыгыз турында гына. Сез үз вөҗданыгыз каршында пак булырга телисез. Сез ничек дип әйтим, яңа Нихлюдовмы, сез беренче тапкыр мине эзләп килгәч, ул чакта сезнең шул хәтле шәфкатьле булуыгызга мин таң калдым. Төне буе йоклый алмадым. Мин уйлаган идем, сез аз гына булса да миңа инде шундый юлны җизни тәкъдим иткән иде. Бүтән таныш-белешләрдә мине күндерергә тырыштылар. Мин сезне җизни белән чагыштырырга теләмим. Мин сезне бик хөрмәт итәм. Сез, әгәр сез мине, мин уйлап та тормас идем. Булай, сезнең күңелегездә миңа карата күп булса кызгану хисе бар. Сез мине гомерлек утка салмакчы буласыз. Ни өчен мин ул утта янарга тиеш? Сез бит бу турыда уйлап та карамагансыз. Сез үзегез дә сизмәстән минем иң саф хисләремне мыскыл иттегез. Бу бик зур рәхимсезлек.
Бары тик усал ният белән түгел икәнен белгәнгә генә: «Юк, Мансур абый, әйтеп бетерергә ирек бирегез. Югыйсә хәзер елый башлармын да берни дә әйтә алмый калырмын. Мин беләм, сез башка берәүне яратасыз. Ул да сезне ярата. Бары тик вөҗданыгыз каршында пак булу өчен сез әле үзегездән, миннән кала тагын бер кешене корбан итмәкче буласыз. Бу бит, Мансур абый, чынын гына әйткәндә кешелексезлек. Аннары мәхәббәт юк семьяда балалар да бәхетсез булачак. Балалар, алар бит кечкенә генә ялганны да күрәләр. Аннары әтиләре бар бит». Диләфрүз тагын ике кулы белән йөзен каплады. Ул арада җил көчәйде, дулкыннар чыкты. Алар ярга ак ялларын селкә-селкә ачуланып киләләр. Шәһәр өстендә тузан өермәсе айкала, яр буендагы агачлар барысы бер якка сыгылганнар. Мансур эндәшми утырды. Ул таң калган иде. Аның ничә атналар буе уйланган уйларын бу ябык кыз берничә минут эчендә шәлпәрәмә китереп ташлады. Мансур Диләфрүзне беренче тапкыр күргәндәй гаҗәпләнеп карады. Җил кызның чәчен тузгыта, күлмәк якасын, җиң очларын җилфердәтә. Нинди зур, нинди матур, нинди саф иде бу минутта Диләфрүз. Мин сөяргә һәм сөйләргә телим. Башкасы миңа кирәкми. Мин инде бер тапкыр бер кешегә... Ул чакта миңа 1000 тапкыр кыенрак иде. Мин аны... Ул... Күңел бизү бик авыр, Мансур абый. Әллә кемне эзләмим дә, үз тиңем очрар әле дип торам. Аның белән балаларга ярдәм итү юлларында табарбыз дип ышанам. Сезгә дә, Мансур абый, сөремнән айнырга вакыт. Кинәт яңгыр коеп ява башлады. Кая булса йөгереп барып ышыкланырга мөмкин түгел иде. Якын тирәдә бер каралты заты да юк. Яр буенда нибарысы яртылаш корыган бер тирәк үсә. Аннары Диләфрүз дә кузгалмады. Мансур пиджагын салып аның иңнәренә япты. Яңгыр шундый көчәйде, 1 минут эчендә шәһәр дә, кабан да күздән югалдылар. Гүя бөтен җиһанны су басты. Яңгыр кинәт башланган кебек кинәт туктады да, яңадан ялтырап кояш чыкты. Аннары Казан өстендә аллы-гөлле Салават күпере күренде. Диләфрүз белән Мансур аңа озак кына карап утырдылар. Салават күперенең нәкъ уртасы өзелгән иде. Ак чәчәкләр. Дүртенче бүлек. Профессор Әбүзәр Таһиров Казанда йөрәк авырулары буенча иң зур белгечләрнең берсе санала. Аңа күренер өчен төрле шәһәрләрдән һәм авыллардан йөзләрчә кешеләр килә. Халык арасында аның абруе, дан шөһрәте бик зур. Аның ягымлы, игътибарлы булуы һәм сәләте турында хәтта легендалар йөри. Гаҗәп тә түгел. Ул татарлардан беренче врачларның берсе, әле 1911 елда ук Казан университетының медицина факультетын тәмамлаган, Казанда һәм Казан губернасында исеме аеруча билгеле булган мәшһүр медик Казимбекның һәм башка Казан профессорларының иң сәләтле шәкертләреннән берсе. Шуның өстенә аның озын гомерле булуы, бик озак еллар гел татарлар арасында эшләве дә аны халык каршында югары күтәргән. Әбүзәр абзый әле безнең бабайны да, яки әткәйне, әнкәйне дә дәвалаган дип сөйләүчеләр аз түгел иде. Аны еш кына мәңгелек доктор диләр. Аннары Татарстанда һәм күрше республикаларда аның меңләгән шәкертләре эшли. Алар да остазларының данын күтәрәләр билгеле. Ниһаять, аның бик зур җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе булуы, дөнья күләм фәнни конференцияләргә, конгрессларга катнашуы, анда докладлар ясавы, халык арасында әледән-әле лекциялар укуы, матбугат битләрендә әледән-әле мәкаләләре чыгуы, радиода, телевизорда ясаган чыгышлары да аның абруен халык каршында
бик югары күтәргән иде. Әбүзәр абзыйның әтисе Гәрәй исемле булган. Ләкин бу исем рус дөньясына Пушкиннар аркылы Гирей булып кергәнгә, Әбүзәр абзый әле гимназиядә чакта ук әтисенең исемен Гирей дип язган. Соңыннан руслар гына түгел, татарлар да аны Әбүзәр Гиреевич дип йөри башлаганнар. Кичәге борчылулар күрәсең аңа нык тәэсир иткән. Больницага килеп кергәндә аның йөзе шактый суырылган иде. Ләкин һәр вакыттагыча пөхтә һәм ягымлы иде. Гадәтенчә очраган бер кешесе белән аның врач, сестра яки гади бер санитарка булуына карамастан ихтирам күрсәтеп исәнләште, авыруларның хәлләрен сорашты һәм үзенә хас омтылышлы, эшлекле йөреше белән кабинетына юнәлде. Кергәч тә иң элек тәрәзәдән Гөлҗимеш куагына күз салды. Кичә кич буе алар Аксюша Түти белән Галина Петровна турында сөйләшеп утырдылар. Хәзер дә уенда Гөл ул гына иде. Ләкин аның күз алдында һаман шул үзе белгән актык мәртәбә партизаннар лагерында саубуллашкан чагындагы Галина Петровна басып тора. Әбүзәр абзый зур җиргә очып киткәндә, Галина Петровна иңенә җылы шәл салып, аны самолет янына кадәр озата килде. Ябык йөзенә кырыс сызыклар яткан мөлаем рус хатыны. Агара башлаган кыңгырт чәч, куе зәңгәр күзләр, тыйнак сабырлык. Галина Петровнаны ул башкача әйтеп, бигрәк тә буйыгып, моңланып кичке шәфәккә карап утырган авыру итеп уйлый алмый иде. Шулай да инде кичәдән бирле аның күңелен ачы үкенү сызлата. Аерылышканда онытмам дип биргән вәгъдә антлары кайда? Әгәр изге җан Аксюша Түти килеп әйтмәсә, үкенечле эш эшләгәннән соң вөҗданга аклану юк инде ул. Юк. Каты авыру кешене мәшәкатьле озын юлга чыгару бик хәтәр булса да, Әбүзәр абзый озак уйланганнан соң Галина Петровнаны Казанга алдырырга карар итте. Бүген кич белән Аксинья Алексеевна юлга чыгарга тиеш. Профессор уйланып торган арада Вера Павловна белән дәвалаучы врач Маһирә ханым Бариева кабинетка килеп керделәр. Бүген профессорның консультация көне иде. Ул сәгатенә карап алды да, "Башлыйк", диде. "Маһирә ханым, сез нинди кыз турында әйткән идегез әле?" "Ул монда Әбүзәр Гиреевич көтеп тора. 19 яшьлек кыз, студентка. Йөрәк, комбинированный порог. Моңарчыда больницаларда яткан, ләкин дәвалау уңай нәтиҗә бирмәгән. Керсен." Профессор урыныннан торып, ишектән килеп кергән кызга каршы атлады. "Рәхим итегез, менә монда утырыгыз", диде ул, ишектән юри шактый ерак куелган урындыкка күрсәтеп. Үзе кызның ничек килеп керүен, аяк атлауларын, хәрәкәтләрен, чырайын күзәтте. "Тартынмагыз, ипләп утырыгыз." "Менә шулай." Үзе дә урындык алып килеп, кызга каршы утырды. "Исемегез ничек?" "Асия." "Я, Асия. Көзне яратасызмы?" Бу сәер сорауга кыз башын селкеп кенә җавап кайтарды. "Ә без картлар киресенчә, көзне яратабыз. Көз, муллык, кеше үзенең хезмәт җимешен җыя. Ә яз чәчәк кенә әле." Профессор бер Асиягә, бер өстәл янына барып утырган Вера Павловна белән Маһирә ханымга карап елмаеп куйды. Якты, ягымлы һәм үзенә тарта торган иде аның елмаюы. "Я, Асия, сөйләгез, нәрсә борчый сезне?" "Бераз авырдым әле менә", диде Асия аска карап. Чынында исә аның тормышы көннән-көн көчәя барган бетмәс-төкәнмәс зәһәр приступлардан гына тора иде. Приступ башландымы, бөтен тәнен коточкыч көзән җыера, арка, йөрәк сызлавына чыдар хәл калмый. Әйтерсең, ит турагыч аркылы үткәреп, барлык сөякләрен берәм-берәм сындыралар. Суларына һава җитми, була, кул-аяклары салкыная, йөзе кәфен төсенә кереп, иреннәре күм-күк була, күзләре атылып чыгарга җитешә. Бернинди уколларның да, эчкән даруларның да файдасы тими. Кайчак бу сызланулар атналар буена сузыла һәм бары тик тагын да зәһәрләнә төшеп яңадан башланыр өчен генә беразга басылып тора. Әле Асияның ишек төбендә ничек басып торуы, ничек аяк атлаулары, урындыкка ничек килеп утыруы, ничек сулыш алуларыннан ук профессор бу кызның ни дәрәҗәдә авыруын чамалап алды.
ләкин гадәтенчә нәтиҗә ясарга ашыкмады. Һәр чирнең үз төрләре бар. Шуның өстенә һәр организм үзенчә генә, фәкать үзенчә генә авырый. Ә чирнең индивидуаль үзенчәлеген бары тик авыруның үзеннән сөйләтеп кенә ачыкларга мөмкин. Кайберәүләр хәзерге заманда иң мөһиме анализлар, диагноз куючы машиналар диләр. Ләкин профессор Таһиров нинди генә акыллы машина булмасын, ул һичбер вакытта да врачның фикер йөртүен алмаштыра алмый, дип уйлый иде. Профессор бик гади сораулар гына бирде. Кыз теләсә теләмәсә дә аларга ачык җавап кайтарырга мәҗбүр иде. Балачакта малайлар белән уйный идегезме, Асия? Уйнамаган кая? Үртиләр идеме? Малайлар булсыннар да, үртәмәсеннәр. Кем дип үртиләр иде? Чеби, Асия. Ә мороженое яратасызмы? Дип елмайды профессор. Аны кем яратмый? Тамак авыртмыймы? Авыртса, әнкәй кайнар сөт эчерә. Димәк, ангина белән еш авырыйсыз? Театрга еш йөрисезме, Асия? Театрга да йөрмәгәч. Әлбәттә, капрон ояк киеп. Шулаймы? Кыш көне дә. Авыл кызлары кебек йон-оек баш киеп бармам инде. Аяклар сызлыймы? Ансына гына түзәр идем. Профессор аның аяк, кул буыннарын карады да, температура еш буламы? Дип сорады. Әнкәй гел янасың, пешәсең дип әрли. Профессорның аз гына уйга калуы булды. Асия үзе сораулар яудыра башлады. Аннары кесәсеннән бер төргәк кәгазь чыгарды. Профессор кыз сузган кәгазьләрне алмады. Мин, Асия, кәгазьләр даваларга җыенмыйм. Алар миңа әллә ни әйтмәс. Ә менә үзегез, теләсәгез, күп нәрсә әйтә аласыз. Тереләм дигән кеше генә терелә бит. Әле борынгы заманда бер көнчыгыш врачы бер авыруга булай дигән. Без өчәү. Син, мин һәм Шир. Әгәр без синең белән икәү бер яклы булсак, бер Ширне ничек тә җиңәрбез. Төшендегезме? Дип йомшак кына сорады профессор. Ул каты борчылган, курыккан, кимсетелгән, алда иркеннән мәхрүм ителү, кеше кулына калу кебек үтә күңелсез нәрсәләрне генә көткән кызны тынычландыру юлларын эзли иде. 6-7 яшенә кадәр Асия еш авырган. Аны врачларга да йөрткәннәр, эшкәрүче әбиләргә дә, изге Булгарга да алып барганнар. Аннары ул үзеннән үзе терелеп киткән. 8-9 классларга кадәр саулыгы әйбәт кенә булган. Ел сайын авылга, ялга барган, бал, катык ашаган, җылы сөт эчкән. Профессор биргән сорауларның берсенә ул: мин музыка белән җыр яратам. Үзем дә җырлыйм, диде. Консерваториягә керергә хыялым бар иде. Ләкин яшьтән музыкаль белем ала алмадым. Уйнаганнан соң бармак буыннарыгыз авыртамы? Кайчак аз гына сызлый. Элек биидегезме? Мин хәзер дә биим. Бик яхшы. Биючеләрне мин бик яратам. Бии белмәгән кыз-кызмы ни ул? Шулай бит, Вера Павловна. Ә биегәндә йөрәк кинәт чәнчеп китмиме? Асияның биеп бетерер-бетермәс икенче бүлмәгә чыгып бөгәрләнеп утырган чаклары булгалы иде шул. Ләкин бу турыда аның сөйлисе килмәде. Аңардан көнләшә торган кызлар башкача берни эшләтә алмагач, шулай бөгәрләнеп утырулары өчен аңа Чирләшкә дип исем тактылар бит. Менә монда керегез, диде профессор ахырда һәм ширмага күрсәтте. Вера Павловна урыныннан торып, Асияны култыклап ширма артына алып керде һәм чишенергә кушты. Мондый чакларда Асия һәр вакыт җир ярылса, уятыннан җир тишегенә керердәй була иде. Ир кеше алдында эчке күлмәкчән басып тору, тәндә аның салкын бармакларын тою Асияны бик җәберли. Аңарда әйтеп бетергесез эчке каршылык уяна иде. Менә хәзердә профессор ширма артына керә башлагач, салган кофтасын тартып алып күкрәгенә каплады. Биреште, гүя бер кемне дә янына якын китермәскә, әгәр ихтыярсыз килсәләр, әни дип кычкырырга әзер иде. Күзләре ут булып яна башлады. Профессор кызның кичерешләрен аңлап: "Кадерлем,
Сез приемга килгәнсез. Больницада ирләр юк, врачлар гына бар, диде. Ниһаять караганнан соң профессор Асиягә киенергә кушты. Үзе кулларын юып, өстәл янына барып утырды да уйга калды. Оятыннан керфекләрен дә күтәрергә көче җитмәгән Асия, ширма артыннан чыккач, профессор аңа өстәл янындагы урындыкны күрсәтте һәм тагын бер тапкыр аның ничек аяк атлавын күзәтте. Больницага ятырга кирәк, Асия, тикшерергә. Мине ничә тикшерделәр бит инде, дип кычкырып җибәрде Асия әрнү белән. Җанымны гына ярып карамадылар. Тагын бер тапкыр кирәк, дип күрсенде профессор һәм Маһирә ханымга таба борылды. Сезнең бүлекчәгездә буш урын бармы? Яңа гына бушаган бер урын бар да, алайса Асияны шунда урнаштыруыгызны үтенәм. Асия сискәнеп ишеккә карап алды. Профессор аның бу ихтыярсыз карашын тотып алып, сезне анда көтеп торучы бармы әллә, дип сорады. Әнием, диде Асия әкрен генә. Әниегез белән үзем сөйләшермен. Ул арада Диләфрүз килеп, Асияны үзе белән алып китте. Профессор урыныннан торып, ике кулын артына куеп йөренә башлады. Бик күпләр ревматизм аяк кулларны гына арттыра дип уйлыйлар, диде ул Маһирә ханым белән Вера Павловнага карап алып. Хәлбуки ревматизм барыннан да элек йөрәккә, нерв системасына, эчке органнарга зур зыян китерә. Француз врачы бик дөрес әйткән. Буыннарны һәм буыннар өстендәге ярыны ревматизм ялый гына, йөрәкне тешли. Тешли, умыра, диде профессор кулы белән һаваны умырып алып. Бу кызның йөрәк авыруын ревматизм нәтиҗәсе дип уйлыйсызмы, дип сорады Маһирә ханым. Аның йөрәген генә дәвалаганнар бит. Бөтен хикмәт тә шунда шул. Еш кына безнең коллегалар теге бу ширне үзен генә алып дәваларга керешәләр. Сәбәпләрен исәпкә алмыйлар һәм авыруга файда китерәсе урында кайчак зыян итеп куялар. Сезгә дә, Маһирә ханым, Вера Павловна, сезгә дә үтенечем шул. Бу яшь кызга игътибарлы булыгыз. Ул иң элек борынгы римлылар әйтмешли «Dixi et animam levavi», ягъни телең белән күңелен ачуга мохтаҗ. Аның күңеле борчылу, курку, әсәрләнүдән теленеп беткән. Башта аның күңелен тынычландырырга, аны рух төшенкелегеннән коткарырга кирәк. Ишеткәнсездер нәрсә әйткәнен, җанымны гына ярып карамадылар ди бит. Демәк, бу кыз инде бик күпне кичергән. Медицинага ышанычы да калмаган булса кирәк. Сезнең эшегез күп, диде профессор бераз уйлангач. Ихтимал, Гөлшәһидәгә кушарсыз. Аңа тәҗрибә дә, докладына материал да булыр. Вера Павловна, аның фәнни доклады кайчан булырга тиеш әле? Шулаймы? Алайса вакыт бар икән әле. Кызның әнисен чакырыгыз әле, Вера Павловна. Асия ванна кереп, юа-юа төсе уңы беткән кара көрән халат, аягына берсе яшел, берсе кызыл чүәк киеп, сестра белән бергә палатага килеп кергәч, аңа шунда ук кызыксынучан карашлар төбәлде. Ләкин кыз берсенә дә күтәрелеп карамыйча, тәрәзә янына узды да сестра күрсәткән буш караватка ятты һәм түшәмгә текәлде. Берәүгә дә игътибар итмәде, берәүгә дә сүз кушмады, әйтерсең ул телсез һәм чукрак иде. Тик палатага яңадан әйләнеп кергән Диләфрүзгә генә күз кырые белән карап алды. Хатын-кызларның күпчелегенә хас гомуми бер сыйфат Асиядә дә туып килә иде инде. Ул да бүтәннәрдәге чибәрлекне чибәрлеккә санап бетерми, аннан нинди дә булса бер кимчелек таба һәм шулай иткәч кенә мин-минлеге әзрәк тынычлана иде. Диләфрүзнең дә кашлары калынрак, күзләре кылыйрак. Ләкин ирене Асияны көнләштерә язды. Шундый камил, шундый нәфис, исең китәр. Асияның үз ирене дә ямьсез түгел, ләкин аның ирене йөзендә ничектер югалып кала. Диләфрүзнеке кебек бер чәчәккә охшап йөзен матурлап тормый. Диләфрүз тумбочкаларны карап чыкты да, берсендә порошок күреп, «Апа, нигә эчмәдегез?» дип сорады. «Хәзер үк эчегез». «Менә миңа бәйләнеп карасын», дип уйлады Асия эченнән. Кинәт бу матур иренле кызга ниндидер усаллык эшлисе килеп китте аның. Нигә ул сәламәт тә, нигә Асия чирләшкә, нигә ул кыз тумыштан бәхетле дә, нигә Асия яшьлегенең иң матур елларында больница койкасында аунарга тиеш. Шушымы гаделлек? Диләфрүз тәрәзәне ачып җибәрде дә,
Асия янына килеп, «Сезгә записка», диде. Асияның дымлы күзләре бик усал ялтырап китте. Ә Диләфрүз киресенчә, ирен почмакларын чыкрайтып елмайды гына. Аннары «Менә мин нинди» дигән шикелле озын керфекләрен күтәрде. Аның кара күзләре нур белән тулы. Әйтерсең, 2 тере йолдыз карап тора. Асиягә уңайсыз булып китте. Ул күзләрен йомды да, Диләфрүз чыгып киткәнче ачмады. Ләкин Диләфрүзнең аяк тавышы тынуга, ялт записканы алып, тиз-тиз укырга кереште. Аннары түшәмгә текәлде. Нигә юата ул мине? Нигә үпкәләмим дигән була? Мин үпкәләтер өчен авырыйммыни? Дип уйлады ул егете турында. Ак чәчәкләр. Дүртенче кисәк. Беренче бүлек. Урам ягы рәшәткә белән әйләндереп алынган гади генә авыл өенең ачык тәрәзәсе янында утырып, Гөлшәһидә Советлар Союзы Коммунистлар партиясенең яңа программа проектын укый. Укый да иягенә таянып, шия агачлары арасыннан кичке Акъяр урамына карап уйга кала. Кайдадыр фермадан кайтучы кызларның җыры ишетелә, кайдадыр гармун уйныйлар кебек. Кояш байыган. Акъярны яңа сауган сөт кебек җылы кичке эңгер-меңгер урый. Гөлшәһидәнең йөзенә ниндидер күбәләк килеп бәрелә дә, китап өстенә егылып төшә. Гөлшәһидә моны сизә дә, сизми дә. Күзләре ярым йомык, уйлары әллә кайда. Кинәт үрдә якынлашып килгән машина утлары күренә. Бик аз вакытка гына электр үткәргечнең мәһабәт манарасы, ак изоляторлары, көмеш шелтәрләре яктырып китә. Аннары машина утлары салынып бетеп килгән яңа больницаның пыяласыз тәрәзәләренә төшә дә гөлт итеп сүнә. Гөлшәһидә урыныннан кузгалмый. Нәрсә турында уйланасың күптән түгел генә больницасыннан арып кайткан бу яшь хатын? Акъярның бүгенгесе яки үткәне турындамы? Акъяр дан шөһрәте шаулаган авыл түгел. Биредә халыкның күнегелгән тормышын нигезеннән үзгәртеп җибәрә торган зур төзелешләр дә юк. Татарстанны зур иткән нефть ятмалары да Акъярга хәтле килеп җитмәгән. Монда борын-борыннан игенчелек белән шөгыльләнәләр. Арыш, бодай, борчак, тары, карабодай чәчәләр, терлек асрыйлар. Соңгы елларда менә күпләп кукуруз игә башладылар. Радио, клуб күптән бар иде. Инде телевизорлар кайта башлар. Элек Акъяр үзәктән дә, тимер юллардан да, су юлларыннан да бик еракта санала иде. Хәзер һава юллары ачылгач, һәр төшкә якынайды. Юк, Гөлшәһидә Акъярыннан риза иде. Аны шүрәле каргаган, кешеләр сөрсеп ята торган караңгы бер почмак итеп уйламый иде. Менә ул көлемсерәп куйды. Күрәсең, күңелендәге ниндидер уйларга җавап иде бу. Әйе шул. Ихтимал, киләчәк буын галимнәре безнең көннәргә кайдандыр 21-нче, 22-нче, 25-нче гасырлар югарылыгыннан карап, 20-нче йөзнең 60-нчы елларын кешелек тарихында йолдызлы чорның башы, ә шул заманда яшәүчеләрне йолдызлы чор кешеләре дип атарлар. Хаклы булачаклар. Дөнья яратылганнан соң тарихта беренче тапкыр 1961 елның 12 апрелендә җир кешесе галәмгә, йолдызлар дөньясына күрелмәгән кыю сикереш ясады. Аның артыннан икенчесе ыргылды. Мең вә миллион еллар буена йөгәнсез хыялларны гына үзенә тарткан Айга, Марска, Венерага, исемле һәм исемсез бүтән йолдызларга илтә торган һава юлларының тере кеше өчен мәңге бикле саналган капкалары ачыла башлады. Һәм менә шушы йолдызлы чорның янә бер кешесе космик корабльнең иллюминаторыннан түгел, гади авыл өенең ачык тәрәзәсеннән галәмгә карап тора. Кеше күбрәк еракка карап хыялланырга ярата бит. Ләкин иң ерак юл да беренче адымнан башланган кебек, иң зур хыялларның тормышка ашуы да бүгеннән башлана.
әмма кеше кайчак моны үзе сизми дә кала. Сентябрьдә Акъяр коммунистларының гомуми җыелышы булды. Башкалар белән бергә Гөлшәһидәне дә район партия конференциясенә делегат итеп сайладылар. Гөлшәһидә эшемнең бик тыгыз чагы, съездга яңа больницаны өлгертәсе дә бар дип әйтеп карады. Тыңламадылар. Шуннан соң Гөлшәһидәнең тормышы иң кызу агымга эләккән кебек бетерелеп китте. Районда аны 30-нчы өлкә парт конференциясенә делегат итеп сайладылар. Һәм ул үзе дә сизмәстән, бер дә уйламаганда, көтмәгәндә дигәндәй, самолет белән Казанга барып төште. Әле Казан өстеннән очкан чакта ук ул күзләре белән Федосеев дамбасын эзләде. Яңадан күңелен теге вакытта тулай торак тәрәзәсеннән карап торган чактагыча көчле бер җилкене биләп алды. Акъярда ничектер йомылыбрак торган сагынулары тагын уяндылар. Һәм Гөлшәһидә янә бер тапкыр миллионынчы кабат булса кирәк Мансурны оныта алмавын, аңардан башка яшәү аның өчен тоташ бер газап кына буласын аңлады. Бүген кичкә үк Әбүзәр абзыйларга кереп чыгарга булды. Ләкин регистрациядән соң район делегатлары Татар театрына барасыбыз килә дип Гөлшәһидәне дә чакырдылар. Гөлшәһидәнең үзенең дә театр карыйсы килә иде. Бераз уйлап торгач, иптәшләренә кушылды. Әлбәттә, әгәр аның күңелендә яшерен бер уй булмаса, ул үз карарын болай тиз үзгәртмәс иде. Аннары хатын-кыз горурлыгы да бар дигәндәй. Кыскасы, Мансур үзе килмәсме дип уйлады. Аның Мансурны үз алдына китерәсе килә иде. Әмма Мансур килмәде. Театрдан соң болай да әсәрләнгән Гөлшәһидә исә аның турында уйланып, төнне йокысыз диярлек үткәрде. Икенче көнне сәгать 9-да делегатлар барысы да Муса Җәлил исемендәге опера театрында иделәр инде. Урын алып утырганнар гына иде, Гөлшәһидә янына Хәйдәр Зиннуров килеп чыкты. Гөлшәһидә аны соңгы тапкыр яз көне Акъярга командировкага килгәндә күргән иде. Газетада очеркы басылып чыккач, рәхмәтләр әйтеп, аңа хат та язды. Гомумән, ул очерк Акъярда бер галәмәт булды. Аны өйдән өйгә, кулдан кулга күчереп укып йөрделәр. Гел күз алларында яшәгән, карты яше белгән Гөлшәһидә бу очерктан соң Акъяр халкы каршында бермә-бер үсеп киткәндәй булды. Чисте герой иттегез үземне, космонавтка караган шикелле карыйлар үземә дип язган иде Гөлшәһидә хатында. Хәзер дә исәнлек-саулык сорашканнан соң Гөлшәһидә аңа кабат рәхмәт әйтте. Аннары иптәшләре белән таныштырып чыкты. Әйдә, безнең белән утыр, бәлки безнең турында да язарсың әле, диделәр аңа делегатлар шаяртып. Һәм Гөлшәһидә яныннан урын да бирделәр. Ул арада кылачын киң җәеп, залның икенче ягыннан бер күзен кысып елмая-елмая килгән Николай Максимович Любимов күренде. Ул артистларга гына хас бер кыюлык белән Гөлшәһидәне маңгаеннан үпте дә, бөтен халыкка ишеттерерлек итеп: "Күзем генә тимәсен, син тагын да матурлана төшкәнсең бит, Гөлкәем", дип кычкырып җибәрде. "Кияүгә чыктыңмы әллә?" Гөлшәһидә кызарып, ике кулын гына селекте. "Синең тирәңдә гел сукырлар гына яшиме әллә?" дип артист үзенекен дәвам итте. "Кая егетләр күзләрегез? Менә синең", дип авызлары ерылган шундагы яшәрәк ирләргә бармагы белән төртеп күрсәтә сорады ул. "Эх, булмаганнар. Минем инфаркт аша бетергән йөрәгемдә бу матурлык алдында дөп-дөп итә. Ә сез көзге яфрак кебек сәлперәеп утырасыз." Ярый әле Николай Максимовичның зал тулы танышлары бар. Әгәр алар янына китеп бармаса, Гөлшәһидәнең хәле хәл иде. Ул утка салган кебек эсселәп, кул яулыгы белән йөзен җилләндереп утырды. Ул арада тынгысыз Николай Максимович яңадан аның янына әйләнеп килде һәм Зиннуровка күрсәтеп: "Ул да синең белән вертолетта очтымы? Әллә җирдән торып кына яздымы?" дип сорады. "Юк, без бергә очтык." "Молодец, алайса, Хәйдәр", диде артист. "Ләкин..." Ул урта бармагы белән йөрәге турысына суккалап алды. "Моторны сакла, Хәйдәр. Иртәгә Гөлшәһидәнең космик корабльгә утырып йолдызларга очып китүе мөмкин. Аңа берни түгел, ә синең җирдән аерылганда ук йөрәгең ярылачак. Кадерлем, күз нурым, син дә мондамыни?" дип артист күкрәгенә алтын йолдыз таккан бер хатынга таба кылачын җәеп китеп барды. Залдагы шау-шу, гөжләү әкрен-әкрен тына башлады. Президиум өстәле артына өлкә комитеты бюросы членнары чыгып утырдылар. Гөлшәһидә Акъярга килеп киткән Совмин председателе белән
өлкә комитетының беренче секретарын гына күреп белә иде. Башкаларын Зиннуровтан берәм-берәм сораштырып чыкты. Тәнәфес вакытында фойеда йөргән чагында артта кемнеңдер яңа больница салдырып җибәргәч, Сафина безне күрми дә башлады дигән тавыш ишетелде. Гөлшәһидә тиз генә әйләнеп караса, 2 адымда Совмин председателе белән беренче секретарь басып торалар. Ул кызарып, «Гафу итегез», диде. Секретарь кул биреп күреште дә, «Больница өлгердеме?» дип сорады. «Съезд ачылу көненә өлгертәбез. Көтегез, барып карыйбыз», дип Совмин председателе дә кул биреп күреште. «Әйтүләренә караганда, шәһәр больницасыннан зурракны салдыргансыз». «Рәхим итегез, көтәбез», диде Гөлшәһидә. «Кайбер җиһазларга акчабыз җитешми. Зурысына булышкач, кечкенәсеннән тормассыз дип уйлыйбыз». Совмин председателе кычкырып көлә башлады. «Салпы-якка салам кыстыра дип әйтәләрме әле? Бу шул булды, ә?» «Карарбыз», диде секретарь елмаеп. «Башта алган кадәресенә хисап бирегез». Кичке утырышта чыгышлар башланды. Беренчеләрнең берсе булып Гөлшәһидәнең якташы, чөгендер үстерүче хатын сөйләде. Аңардан соң сөйләгән егетне монтажник-высотник диделәр. Кичә аны телевизордан да күрсәттеләр. Ул кайдадыр хәтәр биектә болытлар арасында эшли иде. Билендә киң каеш, чылбыр, чәчен җилләр тузгыткан. Бүген инде ул кара костюмнан, галстуктан. Аны күкрәгенә алтын йолдыз таккан чандыр гына бер ир алмаштырды. Карап торырга синең минем кебек кенә. Ә аның хезмәт җитештерүчәнлеге башкаларныкыннан 72 тапкыр артык икән. Әгәр трибунага чакырсалар, Гөлшәһидә нәрсә әйтә алар иде? Ул бит таулар, чокырлар аша 40 метрлы, ничәмә 100 тонналы пәһлеван тимер вышкаларны урыннан урынга күчерми, монтажчы егет кебек тимер каркасларга тотына күккә үрмәләми, хәтта сыер савучылар, иген үстерүчеләр кебек тә хезмәт нәтиҗәсен саннар белән саный алмый. Ул нибары сәламәтлек саклаучы гына. Дөрес, кеше сәламәт булганда гына зур эшләр башкара ала. Ләкин сау таза чакта ул турыда кем уйлый? Николай Максимович Любимовка сүз бирделәр. Гөлшәһидә бу артист монда да мәзәк сөйләр инде дип уйлады. Ләкин кирәк чакта Николай Максимович җитди дә була белә икән. Әмма артист, кайда да артист инде ул. Башкалар кебек трибуна артына кереп басмады, алдан язылган кәгазен чыгармады. 2 кулын күкрәк өстенә кушырып, башын аз гына кыйшайта төшеп, лампа янына ук килеп басты да 1 секунд уйланып торды. Аннары кискен итеп башын күтәрде, бармагы белән залга төртеп күрсәтте. «Сез вәгазгә мохтаҗ түгел. Сез купшы сүзләр тыңларга да җыелмагансыз. Миннән алда сөйләгән нефтче иптәш ничә мең метр җир браулавын әйтте. Сыер савучыбыз ничә мең литр сөт сауганын әйтте. Тукучыбыз тукымаларның озынлыгын миллионнар белән санады. Мин, ул бармагы белән күкрәгенә төртте, сәнгать эшчесе, артист ягъни мәсәлән, безнең хезмәтне метрлап та, литрлап та, килограммлап та үлчәп булмый. Шуңа күрә кайберәүләр сәнгатькә өстән генә карыйлар. Янәсе, уен гына ул. Юк, дусларым, яхшы сәнгатьнең шундый көче бар. Ул кешенең бөтен җанын актарып сала ала. Ул тылсымлы көзгедәге кебек кешегә үзен ачып күрсәтеп бирә ала. Ул кешеләрне бөек эшләргә, батырлыкка рухландыра. Чын сәнгать әсәрләренә гомер иярә, миллионнар гомере. Кыскасы, дусларым, сәнгать тә коммунизмга хезмәт итә. Менә карт юләр Америка ача дип уйламагыз. Гомеремне сәнгатькә багышлаган бер кеше буларак, кулымны күкрәгемә куеп әйтә алам. Кешеләрнең күңелендә гүзәллек хиссе тәрбияләмичә торып, коммунизм төзеп булмый. Чөнки коммунизм үзе ул иң зур матурлык. Менә шул минем Америкам. Зал Любимовны әле тын калып, әле алкышлап, әле гөр килеп көлә-көлә тыңлады. Ул гүя бөтен залның сулышын үзенә тартып алган иде. Николай Максимовичтан соң да әле бик күп делегатлар сөйләделәр. Бик кызыклы, бик гыйбрәтле һәм акыллы чыгышлар булды. Гөлшәһидә игътибар белән тыңлады, ләкин әллә ни дулкынланмады. Конференциянең соңгы утырышында исә аны тетрәткән бер хәл булды. Аны, гади бер авыл врачын, башкалар белән бер рәттән
Советлар Союзы Коммунистлар партиясының 22-нче съездына делегат итеп күрсәттеләр. Ул ялгыш ишетмәдемме? Бүтән бер Сафинаны атамадылармы дип иптәшләренә дә карап алды. Иптәшләре аны шунда ук тәбрик итә башладылар. Тәнәфес вакытында райком секретары Гарифулла абзый килеп аның кулын кысты. Аннары Николай Максимович бөтен кагыйдәләрен китереп тәбрикләде. Гөлшәһидә шатлыгыннан нишләргә белмәде. Концерттан соң гостиницага кайтмыйм, урамнарда йөрим. Югыйсә янам, дип уйлады ул, Сәйдәш маршын тыңлаган чакта. Шуның белән концертны башлап җибәрделәр. Ләкин концерт бетүгә Николай Максимович Гөлшәһидәнең ай-ваена карамыйча кунакка алып китте. Николай Максимович опера театрыннан ерак тормый икән. Барып керүгә, аларны биешә-биешә ике әнчек каршы алды. Николай Максимович киемен дә салмыйча чүгәләп, этләрне төрле сүзләр белән иркәләргә тотынды. Бары тик шуннан соң гына аптырап калган Гөлшәһидәне карчыгы белән таныштырды. Гөлшәһидә ниндидер бер музейга килеп кергән шикелле булды. Стеналарда һәйбәт рамлы картиналар, атаклы артисткаларның гаҗәп матур рәсемнәре, шкафларда төрле кыйммәтле савыт-сабалар, вазалар, статуэткалар, зиннәтләр, гөлләр арасында телевизор. Аш-суны да алтын путаллы тәлинкәләрдән, көмеш кашыклардан гына ашаттылар. Николай Максимович өендә дә шундый ук шаян икән. Гөлшәһидәнең көлә-көлә эшләре катып бетте. Гостиницада бәлки Мансур көтә торгандыр дип уйлады ул. Һәм артистның бик күңелле өендә аңа кинәт күңелсез булып китте. Әмма Мансур бүген дә килмәде. Гөлшәһидә яман сулап, тәрәзәдән Бауман урамына бик озак карап торды. Һәм анда кешеләр күренми башлагач кына йокларга ятты. Гөлшәһидә төш күрде. Имеш, ул Федосеев дамбасы буйлап бара. Таң ата, аңа каршы Мансур йөгереп килә имеш. Ул аның яз башында кырда җырлаган сагыну җырын ишеткән имеш. Аралары якынайганнан-якыная бара. Инде 2-3 адым гына калды. Гөлшәһидә Мансурның зур ачылган күзләрен, тибрәнеп торган иреннәрен күрде һәм уянып китте. Шуннан соң инде күзенә йокы кермәде. Гөлшәһидәнең Казанга килүенә берничә көн булды. Газеталарда аның рәсемнәре чыкты, радиода аның турында сөйләделәр. Буларны Мансур бер ишетмәсә дә бер ишетергә тиешле баса. Димәк, Мансур аны көтми. Димәк, Гөлшәһидә аңа бөтенләй кирәкми. Ихтимал, ул инде өйләнгәндер дә. Илһамия туйга әзерләнеп йөри дип Фатихәттә әйткән иде ич. Фазылҗан Яңгураның килүен Гөлшәһидә теләмәде. Ләкин ул иртән-иртүк килде. Дөрес, мәхәббәт турында сүз кузгатмады, әмма күзләре аның шул турыда гына сөйли иде. Алар урамга чыкканда, күктә күчмә ак болытлар әкрен генә агыла, җирдә күләгәләр уйный иде. Һавага гүя яңа пешкән икмәк исе таралган. Гөлшәһидәнең уйлары былтыргы көз артыннан чаптылар. Былтыр шундый хәлләр булыр дип күз алдына китерә ала идеме ул? Ак чәчәкләр. Өченче бүлек. Ике атна буена Гөлшәһидә хыялый бер дөньяда яшәгән кебек яшәде. Һәм менә ул хыялый дөнья юк инде. Чат пыяла һәм мәрмәр сарай күз алдында. Фаяларны, залны тутырган меңләгән делегатлар, президиум күз алдында. Делегатларның ялкынлы чыгышлары, алкышлар, интернационал чыңлары, ура тавышлары, ленинизм, коммунизм, ура, халыклар дуслыгы, тынычлык дип 6000 кешенең үзеп-үзеп кычкырулары колак төбендә. Әмма шулай да бу дөнья инде күңелдә генә. Гөлшәһидә үзе аягына озын кунычлы буты киеп, ак яр урамы буйлап бара. Ноябрьнең аксыл-соры салкын күгендә сүрән кояш түбәнтен генә йөзә. Агачлар шәрә, үзләре күмер кебек кара. Машиналар, тракторлар
урамны буеннан буена актарып бетергәннәр. Урамны аркылы чыгар хәл юк. Тәгәрмәч эзләрендә, чокыр-чакырларда яңгыр сулары салкын кырыш шикелле ялтырый. Ияк өчен чеметеп-чеметеп ачы җил исе бала. Үләннәр саргайган, каралган, яфраклар коелган. Ләкин шушы хәлендә дә Акъяр җанга якын, матур. Әнә авыл кырыеннан гына үтеп, үрләрдән үрләргә атлап, ерак-еракка тезелеп киткән челтәрле корыч баганалар, зур вольтлы электр үткәргечләр. Әнә тау битендә яңа больница күренеп тора. Әнә урамның ике ягы буйлап тезелеп киткән яшь чаганнар, тирәкләр. Аларны күптән түгел генә 22нче съезд хөрмәтенә бөтен авыл халкы утыртты. Әнә культура сарае түбәсендә телевизор антеннасы. Кичә шушы сарайда Гөлшәһидәнең съезддан кайткач Акъяр халкы белән беренче очрашуы булды. Халык залга сыймады, карты яше өелеп килгән иде. Сөйлә, Гөлшәһидә сеңел, ниләр күргәнеңне, ниләр ишеткәнеңне бәйнә-бәйнә сөйлә. Телевизорны кайтарып җиткерә алмадылар. Радиодан күп ишеттек, гәҗитләрдән күп укыдык. Инде үз авызыңнан ишетәсебез килә, диделәр. Акъяр интеллигенциясенең бер вәкиле буларак, Гөлшәһидәгә моңарчы да халык алдында докладлар ясарга туры килгәләде. Менә шундый докладлар вакытында трибуна белән залдагы халык арасында тар гына ара кала. Бу тар ара кайчакта бик зурая. Халык бер ярда, докладчы икенче ярда торып кала. Күңелләрдән күңелләргә җепләр сузылмый. Син халыкны, халык сине аңламый. Такылдыйсың шунда аш шәүкә баласы кебек авызыңны ача-ача. Мондый чакларда Гөлшәһидә бик ачына, гәрләнә һәм моны оста сөйли белмәвенә, халык алдында абруе җитенкерәмәүгә сылтый иде. Баксаң, хикмәт анда гына булмаган икән. Кичә Гөлшәһидә моны бик яхшы аңлады. Халык зурдан тотынганны, чын йөрәктән сөйләшүне, мәсьәләне уртага салып, ышанып, киңәшкәнне ярата. Акыл сатканны, юкны бушка бушатканны өнәми ул. Программада куелган киң кылачлы, бөтен халык өчен мөһим һәм әһәмиятле мәсьәләләр халыкның дәртен уятып, теләкләренә канат биреп, йөрәгенә гайрәт өстәде. Ул халыкка килеп кушылды. Халык аңа. Ике арада бер нинди дә бушлык калмады. Дулкынлануы аркасында кайчак ул кирәкле сүзен дә таба алмады. Ләкин күңелләр бер булгач, аны ярты сүздән дә аңладылар. Менә шуннан алган якты нур, шуннан алган шат сөенеч бүген дә аның күңеленә тулган. Көзге шыксыз авылны да матурландырган иде. Больницага җитәрәк Гөлшәһидә туктады. Моннан тау битендәге больница бинасы көлеп торган кебек ап-ачык күренә иде. Акъярның йөзек кашымыни. Гөлшәһидә Акъярга кайтып төшүе белән үк анда йөгергән. Бөтен палаталарны, кабинетларны әйләнеп чыккан иде. Дөрес, кайбер җиһазлар кайтып өлгермәгән әле. Эше бетмәгән урыннар да бар. Ләкин зурысы эшләнгән инде. Хәзер Гөлшәһидәне көн саен очрашуларга чакыра башладылар. Кайларда гына булмады ул. Терлек, кышкырт, куян фермаларында, РТСта, мәктәп-интернатларда, партия комсомол җыелышларында, райпромкомбинат, автотранспорт конторасы, кирпеч заводы эшчеләре янында, кичке мәктәпләрдә, пионер дружиналарында, клубларда, китапханәләрдә һәм тагын әллә кайларда чыгышлар ясады. Әлбәттә, бер Акъяр белән генә шикләнмәде. Бөтен район буйлап йөрттеләр аны. Ниһаять, ул район җитәкчеләренә әйтергә мәҗбүр булды. Иптәшләр, сез минем врач икәнемне онытмагыз. Минем авыруларны дәвалайсым бар бит. Киренке рухи тормыш белән яшәү, халык белән гел аралашып торулар Гөлшәһидәнең күңел сагышын бөтенләй үк булмаса да шактый киметте. Тик кайчакта толып киеп, Әхлетдин абзыйның кышывой чанасына утырып, ерак авылдагы очрашудан кайткан чагында гына ул моңлы айга карап моңланып китә. Һәм үзенең дә шулай ай күк ялгыз булуы исенә төшә дә, йөрәген сагыш кайчысы телеп ала торган иде. Казанга кайтып төшкәч тә Гөлшәһидә алдан уйлап куйганча көн узын һәм кич буе гостиницада утырды. Менә Мансур килер, менә Мансур килер дип көтте. Тәрәзәдән дә карады, коридорга да чыкты. Юк, барлык янып көеп көтүләре бушка булды. Ә яңгура Гөлшәһидә көтмәсә дә килде. Бер кочак чәчәк күтәреп килде. Тыштан Гөлшәһидә аның килүенә шатланган булды. Ә эченнән шул хәтле уңайсызланды. Аны тизрәк кайтарып җибәрү өчен нинди генә сәбәпләр уйлап табарга да белмәде. Ә бүтән чакта шундый сизгер, шундый әдәпле Фазылҗан бүген гүя вакыт дигән нәрсәне оныткан. Утыра да утыра, сөйли дә сөйли.
Күзләрен Гөлшәһидәдән алмый, аз гына саксыз сүзен дә үзенчә юрарга гына тора. Бер кеше турында уйлап, икенче кеше белән сөйләшеп утыруны Ходай күрсәтмәсен. Гөлшәһидәгә бик күңелсез булып китте. Съезд көннәрендә Мансур турында артык күп уйлавы, аның гап-гади хөрмәт күрсәтеп озата килүенә шул хәтле әһәмият бирүе. Баксаң, Әбүзәр абзый аны өстерәп алып килгәндер әле. Һәм бигрәк тә үзенең шул уңай белән әллә нинди юк хыялларга чумулары өчен үз-үзенә хәтере калды. Юк, мин юләрмен икән, шыр тилемен икән дип әрнеп үкенде ул. Ай да ялгыз, мин дә ялгыз. Гомергә шулай ялгыз булып калырмын ахрысы. Кояш колаклы буҗра эченә кереп посып, сыек зәңгәр күктән кар урынына кәләвә кебек коры сыкы коелып торган үтә салкын декабрь көннәренең берсендә Гөлшәһидәне тагын райкомга чакырып алдылар. Тагын берәр җиргә очрашырга җибәрәләрдер дип уйлады ул, Гарифулла абыйсының ишеген ачып кергән чагында. Райком секретаре бу юлы ничектер бик басынкы сыман күренде. Элеккечә бик үк ачык йөздә күрсәтмәде шикелле. Табигате белән шат кеше булганга, Гарифулланың караңгы чырай белән утыруы Гөлшәһидәгә һич ошамады. Үзе авырыймы, өендә бер бәхетсезлекме дип уйлап алды ул. Гарифулланың хатыны сәламәтлеккә бер дә туймый иде. Гөлшәһидә шул турыда сораштыра башлагач, райком секретаре мәрмәр киптергечне бер урыннан икенче урынга күчерә-күчерә: «Минем хәлләр ярыйсы. Менә синеке ничек?» дип сорады. «Минеке?» дип гаҗәпләнде Гөлшәһидә. «Миндә ул бу юк, Гарифулла абый. Больницабыз әйбәт кенә эшләп килә, үлем бетем күренми. Үзем халык белән еш очрашам. Аларын белеп торабыз. Алары өчен рәхмәт». «Алайса, Гарифулла абый, белмим. Аптыратмыйча гына турысын әйтегез». «Әйтергә туры килә шул», дип күрсенде Гарифулла. «Сине Казанга алдыралар. Приказ килгән. Министрлыктан да 3 тапкыр шалтыраттылар. Башта сиңа әйтеп тә тормаган идек». Гөлшәһидә барысын да аңлады. «Бу элек булган сөйләшү, Гарифулла абый. Хәзер мин Акъярдан бер кая да китмим. Халыктан да яхшы түгел». Гөлшәһидә моны кыланып, рияланып һәм назланып әйтмәде. Ул бу турыда уйлаган иде. «Хәзер министрга үзем шалтыратам», диде. Гарифулла трубкага кулын куйды. «Кирәкми, Гөлшәһидә сеңел. Сине фәнни эшкә сәләтле диләр. Зур белгечләр, профессорлар шулай дип торгач, каршы килү бүгенге көн белән генә яшәү булыр иде. Киләчәктә Акъярдан чыккан профессор булса, без шуңа шат». Бу инде Гарифулла абзыйның үз сүзләре түгел иде. Күрәсең, тагын кемнәр беләндер сөйләшүләр булган. Чөнки бер министрлык кына Гарифулланы җиңә алмас иде. Гөлшәһидә яңадан үзенекен кабатлый башлагач, секретарь бармаклары белән өстәл пыяласын чиерткәләп алып: «Ярар, Гөлшәһидә сеңел, бетерик», диде. «Райбольницаның баш врачы белән сөйләштем. Эшеңне хәзергә Нәфисәгә тапшыр». Һәм Гарифулла аңа карамыйча гына кулын сузды. Райкомнан чыккач, Гөлшәһидә бик озак өй алдындагы баскычта утырып торды. Ниндидер уйсыз, хиссез бер хәлдә утырды ул. Әйтерсең, аның бар шатлыгын, бар кайгысын суырып алганнар да, ул лимон кабыгы кебек бернигә яраксыз булып калган. Күзенә яшь килде. Мондый чакта бер елап алса, хатын-кызга җиңелрәк булып китә. Гөлшәһидә дә баш врач кабинетына кереп, туйганчы бер елады да Акъярына кайтып китте. Һәм менә ул Казанда министр янында инде. Акъяр белән саубуллашу аңа бик читен булды. Кайтырмын дип әйтсә дә, яңадан Акъярга тиз генә әйләнеп кайтмавын күңеле сизенде. Тормышның күзгә күренмәгән ниндидер бер түгәрәге үтеп киткән тәүлек кебек төгәлләнде. Хәзер инде теләсәң дә аны кабатлап булмый. Яңасы башлана. Бу яңа түгәрәк Гөлшәһидәне кая алып барып чыгар, әйтүе кыен. Ләкин киләчәктә ниләр генә булмасын, Гөлшәһидә Акъярын онытачак түгел. Бүтәннәрнең чишмәләре, кырлайлары булган Гөлшәһидәнең Акъяры. Акчәчәкләр.
4-нче бүлек. Күченү мәшәкате, аерылышу сагышыннан аз гына суырыла төшкән Гөлшәһидә Маһирә ханымнан авыруларны кабул итеп йөри. Элекке бүлек мөдире пенсиягә чыккан. Аның урынына Маһирә ханымны күчергәннәр. Маһирә ханым урынында Гөлшәһидә эшләячәк. Элекке авыруларның берсе дә юк. Гөлшәһидәгә алар һаман шунда яталардыр күк тоела. Менә бу караватта Галина Петровна, монысында Асия яткан иде. Сахалин ишеген ачуга Николай Максимовичның шаян шат тавышы ишетелердер төсле. Зиннуров белән Балашов та елмаерлар төсле. Ханзафаров та шундадыр кебек. Менә сезнең яңа врачыгыз, диде Маһирә ханым һәр палат сайын. Гөлшәһидә Бадриевна Сафина. Аны да мине яраткан кебек яратыгыз. Ләкин авыруларның күз карашлары сүрән. Бу артык матур, артык зифа яшь врачка алар шикләнеп карыйлар. Каян учып килгән бу тәти кош? Берәр түрәнең капризлы кызымы, я булмаса кәләшеме диләр төсле. Һәр палатада диярлек авырулар Маһирә ханымнан сез китәсезмени дип үпкәләп сорыйлар. Ләкин аның бер кая да китмәслеген белгәч тә тынычланмыйлар, ышанмыйлар. Торалар да тагын шул ук күңелгә тия торган сорауны бирәләр. Җитмәсә Диләфрүз дә аңардан качарга гына тора. Гөлшәһидә ничә тапкыр аны сөйләштерергә тырышып карады. Ләкин җавап урынына аның күзләрендә курку гына күрде. Яңгура берничә тапкыр телефоннан шалтыратты. Аннары үзе дә гостиницага килеп чыкты. Озак кына сөйләшеп утырдылар. Ахырда Яңгура «Квартира ягын ничек уйлыйсыз?» дип сорады. «Хәзергә әле баганалардан эзләп йөрим», дип елмайды Гөлшәһидә. «Гаҗәп», дип Яңгура бер үк сүзне бер 10 тапкыр кабатлады. «Нишләргә соң? Миңа монда квартира әзерләп куйган кеше юк бит. Чакырып китергән кешегә министрлык бүлмә бирергә тиеш. Бирмәсәләр, өлкә комитеты секретарына яки совмин председателенә барыгыз. Делегат кешенең үтенечен һәр хәлдә кире какмаслар». «Юк, Фазылҗан Җангирович, мин моны эшләмәячәкмен», дип кырт кисте Гөлшәһидә. Яңгура маңгаен угалап бераз утырды да: «Сез бүтән шул», диде. «Башкалар уялып тормыйлар. Җан биргәнгә юн биргән ди бит, табылыр әле». Яңгура елмайды. «Сез бик оптимист кеше булай булгач. Әгәр мин булышсам, моңа ничек карарсыз?» Яңгура кинәт кечкенә күзләре белән Гөлшәһидәгә текәлде. «Якын дусларча». Гөлшәһидә башын чайкады. «Мәшәкатьләнмәгез, Фазылҗан Җангирович. Мин башта ук сезгә кистереп әйтергә тиешмен, сез миңа бер бүлмә түгел, алтын сарай тәкъдим итсәгез дә бармыйм. Бу турыда кабат сөйләшмик, югыйсә ачуланачакмын». «Мине шул кадәр түбән җан итеп саныйсызмыни?» дип сорады Яңгура аякка басып. «Әгәр мин сезне түбән кешегә санасам, мин сезнең белән сөйләшеп тә тормас идем, Фазылҗан Җангирович». «Рәхмәт», диде Яңгура эшләпәсен алып. Шулай да бу сөйләшүдән соң Гөлшәһидәнең күңелендә юшкын калды. Ул төн буе тынычсызланды. Аңа калса, ул Яңгурага тагын өметләнергә юл куйды кебек. Алтын сарай турында әйткәннәре сүз генә булып кала лабаса. Иртән профессор Гөлшәһидәгә шелтә ясады. «Сез бүген нигәдер каушадыгыз», диде. «Врачның каушавы авыруларга начар тәэсир итә. Аларның врач бер ни дә белми дип уйлаулары мөмкин. Авыру янында авыру турында гына уйлагыз. Бәлки, сезгә нәрсә булса аңлашылмый торгандыр. Сорагыз, тартынмагыз. Белмәү гаеп түгел, белергә теләмәү гаеп. Мәктәптә шулай әйтәләр идеме?» «Әйтәләр иде», диде Гөлшәһидә кызарып. Профессор менә шулай алайса дигән шикелле ак башын кагып алды. Аннары ике кулын артына куеп, кабинет буйлап ишекле түрле бер узды. Аның йөзе уйчан, кыяфәте җитди иде. «Онытып торам», диде профессор бераздан бөтенләй башка бер тавыш белән. «Сезнең белән бер бик мөһим мәсьәлә турында сөйләшәсем бар иде, Гөлшәһидә. Монда тыныч кына сөйләшергә ирек бирмәсләр, өйгә килеп чыга алмассызмы?» Гөлшәһидә Фатиха әттәйне күрергә күптән җай эзләп йөри иде. Сәбәп табылуга эшеннән куанып, барырга риза булды. Ләкин икенче көнне кич белән канатлы фәрештәләр басып торган таныш парадныйга барып кергәч, ул икеләнеп калды.
Чак кире борылып китмәде. Мансур аның турында ни уйлый икән? Турысын әйткәндә, Гөлшәһидә аны көн сайын көтте. Улдыр дип еш кына алданган чаклары да булды. Ләкин нәрсә көтә Гөлшәһидә? Нинди өмете бар аның Мансурда? Аны һәр вакыттагыча ачык чырай белән каршы алдылар. «Кая, карыйм әле, Мәскәүләрдән кайткан бу кызыбызга», – диде Фатихәттәй, гади халыкка гына хас бер ягымлылык белән аны аркасыннан сөеп. «Күзем генә тимәсен, тфу-тфу, Мәскәүләр бик килешкән икән үзеңә». «Әйдү, киемеңне сал, кызым», – диде Мәдинә апа да аны кочып. «Саулыкларың арумы?» «Бик яхшы, Мәдинә апа, үзегез ничек торасыз?» «Безнең инде картларча...» «Эй, куйсаңчы шул картларчаңны! Коммунизмда яшәмичә китмибез әле бу дөньядан», – диде Фатихәттәй Гөлшәһидәнең киемен алып. Мансурның өйдә юклыгын белгәч, Гөлшәһидә иркен сулап куйды. Ул аның белән очрашырга тели дә, очрашудан курка да иде. 2-3 минут үтмәде, Фатихәттәй өстәлгә самавар китереп утыртты. Ут уйнатып табын әзерләде. Әбүзәр абзый алдына гадәттәгечә бәләкәй чынаягын, вак-вак шакмаклы шикәрен китереп куйды. «Инде, Гөлшәһидә кызым, съездда күргәннәреңне сөйләп бир», – диде ул чәй агыза-агыза. «Монда без телевизордан карап та шаклар каттык. Кай тирәдәрәк утырдыгыз? Бер генә тапкыр күземә чалынган булдың да юкка чыктың. Әллә кара гарәпләр дә бар иде анда?» «80 илнең коммунистлары катнашты, Фатихәттәй. Гагарин белән Титовны да күрдеңме?» «Күрдем». «Безнең ише кешеләрме соң үзләре?» «Юк, Фатихәттәй, 2 башлылар», – дип көлде Әбүзәр абзый. «2 башлы булмаса, андый җиргә күтәреләме соң адәм баласы?» – диде Фатихәттәй бер дә исе китмичә. Гөлшәһидә үзе сөйләде, үзе шыпырт кына картларны күзәтеп утырды. Ниндирәк мөнәсәбәттә икән хәзер алар аңа? Әбүзәр абзыйның нинди йомышы бар икән? Шәйдән соң Әбүзәр абзый Гөлшәһидәне үз бүлмәсенә чакырды, урындык тәкъдим итте. Үзе каршыга утырды. «Сезнең күчү озакка сузылуын. Ләкин хәерлегә булды», – дип елмайды ул. «Съездга барып кайтуыгыз бик тә зур бәхет. Инде вакытыгызның 1 минутын да әрәм итмичә имтиханнарга әзерләнергә керешегез, туганкай. Ачыграк итеп бу турыда соңыннан сөйләшербез әле. Быел мин бик еш сырхаулый башладым. Исән чакта сезнең диссертациягезне төгәлләргә булыша алсам, күңелем тынычланыр иде. Мин сезгә зур өметләр баглыйм, Гөлшәһидә, турысын әйткәндә». «Рәхмәт, Әбүзәр абзый, сез мине һәр вакыт канатландырасыз». «Юк, сезнең канат хәзер нык, бик нык. Яшь чакта миндә шундый канат булсын иде». Әбүзәр абзый урыныннан торып, кысан бүлмә буйлап бераз йөренеп алды да, иягенә таянып, яңадан утырды. «Киңәшәсе сүзем бар дип әйткән идем ич. Ләкин эш киңәшкә кадәр үк барып җитмәде әле. Ачыклыйсы нәрсәләрем калган икән». 1 минут эндәшми утырды. Аннары бик җитди итеп сорады. «Әйтегез әле, Гөлшәһидә, съездда сезгә иң көчле тәэсир иткән нәрсә булды?» Чәй янында съезд турында бер сөйләгәннән соң, Гөлшәһидә мондый сорауны һич көтмәгән иде. Имтихан бирүче кебек аптырап калды. «Онытылмаслык тәэсир иткән нәрсәләр күп булды инде анда, Әбүзәр абзый», – диде ул сүз таба алмыйча. «Мин ни күргән? Авыл кешесенә барысы да хәйран». «Ул турыда Фатихәттәйгә сөйләдегез». Гөлшәһидә тагын да аптырый төшеп: «Әгәр имтихан аласыгызны белсәм, бераз әзерләнеп, фикерләремне туплый төшеп килгән булыр идем», – дип елмайды. «Монда кемнең кемнән имтихан алуы караңгы әле», – дип Әбүзәр абзый да елмайды. «Мин тыңлыйм». Гөлшәһидә ни дияргә дә белмәде. Әгәр бу сорауны аңа берәр җыелышта бирсәләр, ул аптырап калмас иде. Коммунистик идеалларның бөеклеген, тирәнлеген, матурлыгын, куәтен тагын да ныграк тоюын, шул идеаллар белән күңеле җилкенүен, коммунизмның яхшы кешеләр теләге генә түгеллеген, бәлки бөек фән икәнен, кешелек җәмгыятенең объектив законы икәнен, шуннан башка җирдә бөек хакыйкать юк икәнен әйтер иде. Ә атаң урынындагы олы кешегә җыелыштагыча гомуми сүзләр белән акыл сатмассың бит. Ә гади генә әйтергә сүзләр таба алмый. Бала кебек кызарып, каушап, көч хәл белән генә әйтә алды.
Мин, Әбүзәр абзый, съезддан дөньяның ямен, кешенең зурлыгын, матурлыгын тирәнрәк тоеп кайттым. Профессор тагын торып йөренә башлады. Сезгә Америка галиме Розбериның язмаларын укырга туры килгәне юкмы? Ул әйтә, хәзерге вакытта Кушма Штатларда больницалар аз салына. Дәвалау көннән-көн кыйбатлана бара. Димәк, ди ул, кеше гомере арзанайганнан арзаная. 20-нче йөзнең 60-нчы елларында атом энергиясын ачкан. Космоска очкан кешенең гомере арзаная имеш. Этләрнең, мәчеләрнең бәясе арта, ә кешенең бәясе төшә. Этләрне, мәчеләрне курортларга йөртәләр, ә кеше бер санык икмәккә тилмерә. Ни дигән сүз бу? Кешелекнең йөзенә төкерү түгелме? Әбүзәр абзый туктап, китапларына карап торды да, Гөлшәһидәгә йөзен борып тагын сөйли башлады. Моннан 50 еллар элек холер вакытында көндәлегемә шундый сүзләр язганым хәтеремдә. Әгәр мин җиһангир булсам, әгәр миннән кешеләрне бәхетле итәргә синең кодрәтеңнән килә, нишләтмәкче буласың аларны, нинди буйрык бирәсең дип сорасалар, мин әйтер идем. Барлык кешеләргә дә сәламәтлек бирәм. Аларны яман ширләрдән коткарам. Әлбәттә, бу җафа чигүче халыкны кызгану нәтиҗәсендә туган бер хыял гына иде. Мең төрле ширләрдән котышкыч газап чиккән, чебен урынына кырылган халыкны афәттән коткару өчен башта иске дөньяны җимереп, яңасын төзергә кирәклеген ул чакта мин белмәгәнмен. Ләкин бүген мин үземне җиһангир итеп хис итәм. Сез гомерегез медицинаның чәчәк аткан чорына туры килгән яшь һәм бәхетле врачлар. Безнең медицинаның бишеге янында торып эшли башлаган карт врачларның бүгенге шатлыгын бик үк аңлап та бетермәссез. Мин күңелем белән Чишмәгә кайтам. Вабадан кырылган авылларны күз алдыма китерәм. Каян башладык та, кая килеп җиттек дим. Профессор тагын йөренә башлады. Аннары туктады, стенадагы академик Павлов рәсеменә карап алды. Бөек пастор, фәннең ватаны юк дигән иде. Бөек Павлов, фәннең ватаны булмаса да, галимнең ватаны булырга тиеш, дип кабатларга ярата иде. Мин, карт галим, мин коммунистик ватаным булуга горурланам. Профессор берничә секунд сүзсез басып торды. Башын кыйшайта төшеп, тышта улаган буран тавышына колак салды. Аннары Гөлшәһидәгә таба борылды. Мин сезне бүлдердем. Дәвам итегез, зинһар. Гөлшәһидә, ничек җайлырак әйтим дип, бераз уйланып торды да, башка шәһәрләрдә халыкка җәмәгать тәртибендә медицина хезмәте күрсәтәләр. Бездә нигәдер ул бу сизелми, диде. Без дә бер башлап караган идек. Ләкин оештыру сәләтебез җитмәү сәбәпле ярты юлда туктап калдык. Һәр эшнең әйдәп баручылары кирәк. Менә сез тотынсагыз, бик әйбәт булыр иде. Мин? Мин монда яңа кеше әле, Әбүзәр абзый. Халыкны да, шартларны да белеп бетермим дигәндәй. Профессор аның алдына ук килде. Яңа булуыгыз әйбәт, Гөлшәһидә. Менә безнең больница урамында гына бер зур завод бар. Мин узган саен аңа күз салам. Без, врачлар, кешенең хезмәт урынына якынрак барырга тиешбез. Аны хезмәт шартларын белеп дәваларга кирәк. Сез бер җаен туры китереп, дирекция белән сөйләшеп чыксагыз иде. Картаймаган булсам, мин бу эшне берәүгә дә тапшырмас идем. Үзем эшләр идем. Гөлшәһидә профессорның аңа иң изге теләген үтәүне ышанып тапшырасы килгәнлеген төшенде. Мондый чакта каршы сәбәп эзләп маташу картның хәтерен калдыру булыр иде. Ярар, Әбүзәр абзый, мин тырышырмын. Тырыша күрегез, Гөлшәһидә. Тик озакка суза күрмәгез. Чөнки калган эшкә кар ява. Алар әле байтак сөйләшеп утырдылар. Аннары сүз ярә сүз чыгып диагностика аппаратлары мәсьәләсенә күчтеләр. Гөлшәһидә Мәскәүдә канның химик составын билгели торган ялкынлы фотометрга күзе кызып кайтуын әйтте. Белә мин ул аппаратны, диде профессор. Казанда ул бер больницада да юк әле. Алексей Лукичны күндереп булса, һич шиксез алырга кирәк. Ничек инде күндереп булса? Дип бераз гаҗәпләнеп сорады Гөлшәһидә. Баш врач иң элек үзе кайгыртырга тиеш. Профессор мыек астыннан гына көлемсерәде. Аның бу көлемсерәве
сез Алексей Лукичны белеп бетермисез әле дип әйтә иде шикелле. Мансур һаман юк иде. Әллә Гөлшәһидә килүен белгәнгә юри кайтмый инде. Мәдинә ападан бу турыда сораштырырга Гөлшәһидә батырчылык итмәде. Кухняга Фатихәт тә янына керде. Башлап бүлмә турында әйтте. «Вәгъдәм иман», диде Фатихәт тә. «Табам дигәч табам. Аз гына да борчылма. Менә Мансурыбыз эшне пошыра», дип Гөлшәһидә көткәнне Фатихәт тә үзе башлап җибәрде. «Юматшасы килмәсә, Гөл өйдә бикләнеп утыра». «Кем ул юматша? Ирме, хатынмы?» дип эштән калтырап сорады Гөлшәһидә. Юләркәем, хатын-кызның андый исеме буламыни? Ирләрнең дә андый исемен беренче ишетүем. Башкортмы әллә? Үземнең дә сорыйсым килә дә, күргәч хәтеремнән чыга. Бер сорармын әле. Булай әйбәт егет ул, хирург. Илһамия белән аралары ничек, Фатихәттәй? Дип кызара төшеп сорады Гөлшәһидә. Өзеп кенә әйтә алмыйм. Әмма безгә килеп йөрүдән туктады. Әйтүләренә караганда, Мансур ниндидер бүтән бер кыз артыннан чаба имеш. Җәй айларында бик еш киенеп ясанып чыгып китә торган иде. Хәзер тагын күбрәк өйдә утыра башлады. Сине дә әйтер идем инде, Гөлшәһидә. Яратканыңны белеп торам бит. Фатихәттәй җаным, миңа тимә инде. Көчләп яр булып булмый. Мин кайтыйм инде. Бүлмә турында кайчанрак белешермен икән? Бер-ике көннән шалтыратырсың, яки үзең килеп чыгарсың. Рәхмәт, Фатихәттәй. Сау бул. Хуш, акыллым, хуш. Һәм инде коридорга чыккач колагына пышылдады. Бер үк шул тычкан бәбәк белән зинһар буталма. Мәңге бәхил була алмам үзеңә. Тычкан бәбәк дип Фатихәттәй яңгурана әйтә иде. Күр, монысын да белә икән, дип котылчы буйлады Гөлшәһидә. Ак чәчәкләр. Бишенче бүлек. Атнадан артык вакыт үтте. Гөлшәһидә Әбүзәр абзыйга биргән вәгъдәсен һаман үтәгәне юк иде әле. Завод яныннан көн сайын үтсә дә, анда керергә батырчылык итмәде. Аның күңеле тыныч түгел иде. Авырулар әле булса аңа читенсенеп, ышанып бетмичә карыйлар. Ул палатага килеп керүгә берсенең дә йөзе яктырып китми. Ә өлкән врачлар әйткән, доктор палатага килеп керүгә авыруның йөзендә өмет чаткысы кабынмаса, ул доктор түгел. Шул хәлендә Гөлшәһидә җәмәгать эшенә керешсә, аның турында үз өендә өйрә пешерә белмәсә дә, кеше өенә барып бутка пешермәкче була дип әйтәчәкләр ич. Аннары квартира мәсьәләсе дә эшен бик пошыра. Фатихәттәй бик ансат кына вәгъдә итеп ташлаган иде дә. Эзли башлагач, ул да тиз генә таба алмый икән. Шулай да Әбүзәр абзый икенче тапкыр исенә төшергәч, Гөлшәһидә заводка барып кайтты. Аны анда бик яхшы кабул иттеләр. Аның күңеле күтәрелеп китте. Шатлыгын якын күргән врачлары белән уртаклашты. Алардан да җылы сүзләр ишеткәч, тәмам иңнәре турайды. Ләкин чыкмаган кояшына сөенгән икән ул. Кич белән кайтып китәргә җыенган чагында баскычта аны Клавдия Сергеевна туктатты. Әллә кая заводларга барып йөргәнче, ичмасам шул Диләфрүз белән мораль кодекс турында сөйләшер идең, диде. Ни булган Диләфрүзгә? Дип аптырап сорады Гөлшәһидә. Ул әдәпле кыз ич. Әдәпле. Клавдия Сергеевна авызыннан бер көлтә төтен өрде дә, Диләфрүзнең Мансур белән ничек чуалуын сөйли башлады. Гөлшәһидә моны башына да китермәгән иде. Хәтта Клавдия Сергеевна әйткәч тә ышанасы килмәде. Ләкин Диләфрүзнең күргән саен качулары, кызарулары бу хәбәрнең дөреслеген раслый иде. Гөлшәһидә үз хисләренә чик куярга булды. Акыл белән яши башларга бик вакыт. Кыз чагы түгел бит. Һәм ул шулай эшләде дә. Диләфрүзгә бер ни сиздермәде һәм билгеле, мораль кодекс турында да аның белән сөйләшмәде.
Дөрес, вакыт-вакыт аның күңелендә көнчелек хисе шактый хәтәр кузгалып китә иде. Ләкин Гөлшәһидә бу хисендә авызлыклады, үз эченә тирәнрәк йомылды. Кемгә кирәк аның бу кадәр янулары, көюләре? Бәлки, авыруларның аңа һаман ятсынып карауларына ул үзе гаепледер. Ихтимал, ул үз кичерешләре белән мавыгып, аларга тиешенчә игътибарлы түгелдер. Ә авырулар бит алар бала шикелле, кечкенә генә фальшны да бик тиз сизеп алалар. Бүген Гөлшәһидә бүлегенә гипертониядән җәфа чигүче бер картны салдылар. Гипертония картларда була торган авыру инде. Ләкин бүгенге обходы беткән булса да, Гөлшәһидә култык астына Риворочи аппаратын кыстырып, карт янына китте. Ул палатага барып кергәндә, авыру тәрәзә буендагы караватта ята иде. Тышта кояшлы салкын көн, өй түбәләре ап-пак, морҗалардан төтеннәр туп-туры өскә күтәреләләр. Күрәсең, җил басылган. Иртән эшкә килгәндә ул шактый көчле иде. «Исәнмесез, бабай?» – диде Гөлшәһидә яңа авыру янына утырып. Һәм шунда ук чәчәк сатучы картны таныды. «Авырып киттегезмени, Мортаза бабай?» Карт кулын каш өстенә куйды. «Әллә күргән кешем инде? Былтырлары мин сездән чәчәк сатып ала торган идем». «Һай, парень, кемне танымыйм? Исән саумысың, кызым?» Карт ике кулын сузды. «Күрешик. Озак күренми тордың. Мин берәр җиргә киткәнсең дип уйлаган идем». «Авылда эшләдем». «Ие шул. Авылныкы дип әйткән идең шул». «Кай тешең авырта, бабай?» «Шул тыпыр-тыпырта инде миндә, кызым. Менә җилкә чокыры астыннан баш сөягенә казык очы белән төртеп торалар кебек. Баш уйлы кешенеке төсле гел аска тарта. Ком тутырган кебек авыр җитмәсә, күз аллары сөремле мунчадан чыккандагыча әлҗи-мелҗи килә. Күңелдә булгана. Аяк атлауларым исерек кешенеке төсле чалыш-чалыш». «Сездә бу авыру булмаска тиеш, Мортаза бабай. Сез бакчачы, гел саф һавада». Мортаза бабайның чырае караңгыланып китте. Кызым», – диде. «Мортаза бабаңның бакчасыннан җилләр исте инде. Бәлки, авыруымның башы да шуннан булгандыр. Анысын тәгаен генә әйтеп бирә алмыйм». «Әллә яңа йортка күчтегезме?» «Күчсәк, үкенече дә булмас иде. Югыйсә...» Карт тамырлары бүртеп торган кулын хәлсез генә селтәде. «Югыйсә, бер юньсез персон аркасында...» «Нинди персон?» «Бар, безнең күршедә шундый бер аша чыккан бдительный персон. Гомере буе бер рәтле эш эшләмичә бдительный булып йөрде. Пенсионерларның күбесе картлык көннәрендә дә халыкка изге эш эшләп калыйм дип тырыша. Ә моның ишеләре күршеңә жалу язу эшмени ул. Ярамаган ягым бар икән. Тот та күземә карап әйт. Ә ул кәгазь буе, грамотный янәсе. Чәчәк белән подпольный сәүдә оештырган имеш. Минем бакчаны күргән кеше син. Ашъяулык хәтле бакчада күпме чәчәк үстерергә мөмкин. Бөтен рәхәте карчык белән шул чәчәкләр арасында чәй эчә идек. Аннары көз җиткәч, күрше күләннең беренче кат сабакка баручы балаларына букет өләшә торган идем. Алар тәпи йөри башлагач ук минем янда бөтереләләр. Миңа бирерсеңме дә, миңа бирерсеңме дип авызыма карап торалар иде. Сатарга дигәне 5-10 букеттан артмый торган иде. Аның белән генә байсаң, хей! Менә шул персон бакчамның башын ашады. Аның әләкләве буенча килделәр дә, үзебез коммунизм дибез. Кешеләребез яхшыра, чистара дибез. Иң элек шушындый аша чыккан бдительныйлардан чистарырга кирәк иде безгә. Тынычланыгыз, Мортаза бабай. Монда ниндидер хаталык килеп чыккан. Мин үзем дә советский властьны гаепләмим, кызым. Ул кадәресен генә беләбез. Как-никак гражданскийны үткән кеше. Яшерәк булсам, әлбәттә авыз ачып ятмас идем. Картайгач, бала белән бер буласың икән. Үпкәлисең дә, кул селтисең. Гөлшәһидә картның кан басымын үлчәде. Әйе, бабайның кан басымы югары. 200-дән артып китә.
Күптән чирли башладыгызмы? Дип сорады Гөлшәһидә. Докторларга йөри башлаганга ярты ел була инде. Нинди дарулар бирделәр? Тәмсез генә бер төймә. Иртән бер, көндез бер, кич бер эчәрсең диделәр. Резинный бугай. Резерпин, дип төзәтте Гөлшәһидә. Файдасы тидеме соң? Башта бераз тигән күк була да, тагын кирегә китә. Соңыннан бер доктор әйтте, картлык галәмәте диде. Шулай да әзрәк яшисе килә бит әле кызым. Яңа бистәдән кайту юк бит. Борчылмагыз, Мортаза бабай, терелтербез. Диләфрүз сезгә дарулар китереп бирер. Ул ничек кушса, шулай ишәрсез, ярыймы? Аннары уколлар булыр. Ярый, кызым. Мин аккуратный кеше. Бераз мактанып әйтим, аккуратный булмаган кеше чәчәк үстерә алмый ул. Башы чатнаудан гел ыңгырашып яткан Мортаза бабай берничә көннән соң үзен яхшы ук әйбәт хис итә башлады. Шуннан ул Гөлшәһидәнең чәчәк яратуын сөйләргә кереште. Аннары сүзенә йомгак ясагандай: "Чәчәк кадерен белгән кеше кадерен дә белә инде ул", диде. Бу сүзләр башка палаталарга да таралды. Һәм әле күптән түгел генә Гөлшәһидәгә шикләнеп караган күзләр хәзер ул палатага килеп керүгә әкрен-әкрен яктыра, җылына башладылар. Билгеле инде аның съезд делегаты булуы да, авылдан килүе дә авырулар өчен сер булып калмады. Аннары профессорның беренче обходтан соң ясаган кисәтүе дә Гөлшәһидәгә бик ярап куйды. Эчендә нинди генә газаплы уйлар ташыганда да, аларны авыруларга сиздермәде. Маһирә ханым аңа һәр вакыт булышып, күңелен күтәреп торды. Гөлшәһидә үзе дә аның саф йөрәген сизеп, өлкән апасының канаты астына сыенган кебек, аңа ныграк сыенды. Шуңа күрә бер көнне кич Маһирә ханым кунакка алып барам дигәч, ул бигрәк тә шатланды. Больница ни әйтсәң дә хезмәт урыны. Маһирә ханым аның җитәкчесе, Гөлшәһидә аның кул астындагы кеше. Ни хәтле ачылып китергә тырышсаң да, ахыргача ачылып булмый, рәсмилек чабудан тарта. Өйдә кеше бөтенләй башка. Син аның эштә чакта күренми торган сыйфатларын күрәсең. Күңел пәрдәсенең бер чите күтәрелеп китә шикелле. Маһирә ханым шәһәрнең югары ягында тора икән. Кайчандыр аның квартирасы бик иркен булган. Хәзер бары тик 2 бәләкәй бүлмәсе калган. Берсендә үзе тора, икенчесендә малайлары. Гөлшәһидә Маһирә ханымның шәхси тормышын бик аз белә иде. Бүген бергәләп чәй эчкәндә, малайлары әле эштән кайтмаганнар иде. Маһирә ханым үткән көннәр истәлеге альбомын күрсәтә, аңа үзенең семья тормышын сөйләп бирде. Сугышка кадәр аның ире сәламәтлек саклау министры булган. Әйбәт яшәгәннәр. 3 ир балалары туган. Бик күп семьяларга бәхетсезлек китергән сугыш аларны да читләтеп үтмәгән. Маһирә ханымның ире хәбәрсез югалган. Улларының икесен Суворовчылар мәктәбенә урнаштырган. Кечесе үзе белән калган. Сугыш елларында тормышлары бик читен булган. Маһирә ханым иртәдән кичкә кадәр госпитальдә эшләгән. Квартирасына эвакуированныйларны керткәннәр. Әгәр бер янып, бер көеп кенә калсам, ил белән килгән, бер без генә ятим түгел дип язмышка күнеккән дә булыр идем бәлки, диде Маһирә ханым көрсенеп. Ләкин язмыш безгә 1000 тапкыр кыенрак өлеш әзерләгән булып чыкты. Сугыш бетәр алдыннан гына ул иреннән хат алган. Үлгән дип санаган якын кешең исән. Моннан да зуррак шатлык бармы соң намуслы хатын кешегә? Маһирә ханым шунда ук үз исәбенә ял алып ире янына төньякка киткән. Ире аның пленда булган икән. Маһирә ханым моңа башта әллә ни игътибар да бирмәгән. Сугыш булгач, әсирләре дә була инде аның. Ләкин ире яныннан кайтуга, ул чакта госпиталь начальнигы булып эшләгән Түтеев аңа: "Мин сезне эшегездән чыгарырга мәҗбүрмен", дип башына күсәк белән суккандай каршы алган. Маһирә ханым ирен яклап авыз ача башлагач, Түтеев өстәл сугып: "Ул предатель!" дип кычкырган. "Ни сөйлисез, Шагали Галиевич? Андый кешемени ул? Үзегезгә ни хәтле яхшылыгы тиде, исегезгә төшерегез. Үлгән хәбәре килгәч, сез аның турында нинди яхшы сүзләр сөйләдегез? Оныттыгызмыни?" Шулай дип әйттем үзенә. Ә ул, күземә карап, үз сүзләреннән ваз кичте. Минем ирем аңа гел начарлык кына эшләгән кеше булып чыкты. Шуннан соң мин аңа үземнең
сугыш буе госпитальдә эшләвемне, орден медальләр алуымны, донор булуымны әйтеп карадым. Тютеев бары тик иремнән аерылган тәкъдирдә генә эшемдә калдырырга риза булды. Мин эшемне яратсам да, бу тәкъдимне нәфрәтләнеп кире кактым. Бик кыенлык белән генә хәзер эшләгән больницага эшкә урнаша алдым. Әбүзәр Гиреевич булмаса, ихтимал урнаша да алмас идем. Ул әллә кайларга минем өчен поручаться иткән. Моны мин гомер онытасым юк. Ләкин миңа бу больницада да тынычлык бирмәделәр. Атна сайын диярлек органнарга чакырып тордылар. Бигрәк тә Тютеев азынды. Искә төшерәсе дә килми ул елларны. Өлкән улымны Суворовчылар мәктәбеннән кудылар. Әллә акыл керә башлаганга, әллә холкы шундый булганга, бу фаҗигане ул артык авыр кичермәде. Әмма уртанчы малаем мәктәптән һич тә китергә теләмәде. Китмим дип күз яше белән елады. Тютеевларның сүзен тыңлап түгел. Шул сабый балам хакына үз бәхетемне корбан иттем, диде Маһирә ханым өстәлгә капланып. Мин иремнән аерылдым. Мин аны тереләй күмдем. Кем булса, бу фаҗигане яхшылап аңлар микән? Балаларыма күрсәтми күпме күз яше түктем мин. Саргаеп, кибеп беттем. Хәзер малайлары өчесе дә җиткән егетләр инде. Өлкәне һәм кечесе инженер, уртанчысы кадровый офицер. Балаларымны кеше иттем. Әмма үземнең шәхси тормышым булмады. Иремнән аерылганда миңа 30 яңа тулган иде. Сугышның бик күп фаҗигаләре турында сөйлиләр, әмма бу ягын искә дә алмыйлар. Ирең исән килеш тол булу коточкыч авыр Гөлшәһидә. Күрмәгәнгә күрсәтмәсен, күргәннәргә сабыр, түземлек бирсен. Хәзер ирегез кайда дип сорады Гөлшәһидә. Урта Азиядә. Семьясы бар. Мин аны гаепләмим. Ул бик тырышты. Ләкин мин хатын гына түгел, мин ана да идем. Безнең буын аналары күргән кайгы хәсрәтне сөйләп бетерергә дә, язып бетерергә дә мөмкин түгелдер. Нинди генә кешеләрең юк синең дөнья. Карап торырга син дә бер, мин дә бер төсле, ә пәрдәләрне күтәрә башласаң. Гөлшәһидә 22-нче съездның 30 октябрендә булган утырышын исенә төшерде. Трибунада шол чәчле большевичка Лазуркина. Ул 1902 елдан бирле партия члены Владимир Ильич Ленин белән бергә эшләгән. Бу хатынның шәхес культы чорында күргән кимсетелүләре, 17 ел сөргендә газап чигүләре турында әрнеп сөйләгән сүзләре Гөлшәһидәнең йөрәген пәрә-пәрә китергән иде. Маһирә ханым төрмәдә утырмаган, сөргендә булмаган, ләкин Гөлшәһидәнең аны да шушы шал чәчле большевичка белән ничектер янәшә куясы килде. Фәкать шул чакта гына бу хатыннарның бер-берсенә охшамаган, әмма бер үк золымның явызлыгы тудырган тетрәткеч фаҗигаләрен аңларга мөмкин шикелле. Менә кемнәрдән түземлеккә өйрәнергә кирәк икән, дип уйлады Гөлшәһидә кайткан чагында. Икенче көнне Әбүзәр абзый Гөлшәһидәгә Фатихәттәй чакырды дип әйтте, һәм Гөлшәһидә эштән туп-туры аларга китте. Җир җимереп эзләсәм эзләдем, әмма табып кайттым бит, дип каршы алды аны Фатихәттәй. Менә дигән затлы кешеләр, бер карчык та бер студентка кызы бар. Квартиралары җылы, коры, үзе кояшлы якка карый. Трамвае дисәң дә, троллейбусы дисәң дә каршыда гына. Тик мишләре утын белән ягыла. Акчасын күп сорамабыз, утынын тапса, шуңа риза диделәр. Гөлшәһидә Мәдинә ханым белән әзрәк сөйләшеп утырды да Фатихәттәй белән квартира карарга китте. Менә алар ишек алды түренә салынган 2 катлы агач йортның өске катына тар гына баскычтан менәләр. Кайчандыр зиннәтләп, сырлап эшләнгән, хәзер инде шактый какшаган, шалшайган баскыч аяк астында шыгырдап тора. Ахирәт, бу без әле, диде Фатихәттәй, киндер белән тышланган ишекне дөбердәтеп. Ишек ачылуга борынга авыл иендәгечә җылы һава, коймак һәм итле бәлеш исе килеп бәрелде. Менә кунагымны алып килдем, дип гөрләде Фатихәттәй, кысан гына коридорга кергәч. Бер якта кухня ишеге, икенче якта зур гына сандык, сандык өстенә мендәрләр өелгән. Турыда олы як булса кирәк. Идән чиста итеп юылган, аяк астында арзанлы гына булса да палас. Әйдәгез, әйдә,
дип аларны башына татарча ак яулык бәйләгән, өстенә бизәкле ситсы күлмәк кигән кызыл битле олы гына хатын каршы алды. «Исән сау килдегезме, кызым?» дип ике кулын сузды. «Ахиратымның исеме Хәтирә булыр. Кунагымның исеме Гөлшәһидә», дип таныштырды Фатихәттәй. «Асия өйдә юкмы әллә? Мишләрегезне бигрәк эссе яккансыз икән. Тыштан кергәнгә генә шулай җылы сыман тоела инде, ахирәт». Эштән гармун тавышы ишетелә башлады. «Асия, ташла инде шул гармуныңны, кунаклар килде», дип кычкырды Хәтирә апа ишектән башын сузып. «Шишенегез, кызым, шишенегез, өйдә чит кеше юк». Ишектән өстенә кыска җиңле ал кофта, зәңгәр чалбар кигән, озын чәчен үрмичә таратып җибәргән 19-20 яшьлек кыз күренде. Ул Гөлшәһидәгә бер мәл карап торды да, йөгереп килеп, аның муенына сарылды һәм Фатихәттәйгә борылып, «Нигә башта ук Гөлшәһидә апа икәнен әйтмәдегез?» диде. Таныш кешеләргә туры килүенә Гөлшәһидә үзе дә бик шатланды. Хәтирә апа кай ягы беләндер Сәхибҗамал җиңгәсен хәтерләтә, тик олырак һәм гәүдәгә юанрак. «Менә бәхет!» дип Асия Гөлшәһидәне кулыннан тотып олы якка алып керде. Тәрәзә төпләре авылдагыча төрле гөлләр белән тулган. Чәчәк атканнары да бар. Уң кул почмакта борынгы татар өйләрендә генә очрый торган кара буяулы савыт-саба шкафы. Шкаф эчендә зиннәтле савыт-саба. Ике тәрәзә уртасында өстенә шелтәр япкан комод. Комод өстендә вак төяк әйберләр, озынча көзге, бер кырыйдарак сырлы ак самавар, ян стенада арзанлы гына келәм һәм шамаил кадакланган. Мич кырыенда идәндә тыгыз итеп тутырылган спортчылар рюкзагы. «Самавар куям», дип Хәтирә апа ак яулыгын җилфердәтеп, кеше якка чыгып китте. Асия тәрәзәдән кемнәргәдер йодрык яный башлады. Гөлшәһидә дә тәрәзәгә күз салды. Ишек алдында бүрәнәләр өстендә 6-7 малай чыпчыклар кебек тезелешеп утырганнар. Бүрекләре кыйшайган, якалары ычкындырылган, кулларында кәкре таяклар. Күрәсең, яңа гына шай буйнап туктаганнар. «Туп уйнарга көтәләр», диде Хәтирә апа ишектән кереп, һәм кызын аркасыннан сөйде. «Барлык малай шалай аның әшнәсе. Бүлмәгезне карыйсызмы, Гөлшәһидә кызым?» Ул мич кырыендагы ишекне ачты. Бер тәрәзәле, сыерчык оясы хәтле кечкенә генә буп-буш бүлмә. Хәтта карават та юк. Тик почмакта язу өстәле генә. Абойлары каралып, искереп беткән, урыны белән йыртылган да. «Студентка кызлар торган иде», диде Хәтирә апа. «Ремонт ясарга үземнең генә көчем җитми. Асиянең кулда гармун, авызда җыр. Әни, бик мактама?» дип залдан кычкырды Асия. «Гөлшәһидә апа минем кемлекне синнән яхшырак белә. Ахирәт, кандала юкмы?» дип сорады Фатихәттәй. Аңа Гөлшәһидә бүлмәне яратып бетермәде күк тоелды. «Юк, андый шакшыны өйгә кертергә», дип тиз генә җавап бирде Хәтирә апа. «Кайчан күченим икән?» дип сорады Гөлшәһидә. «Үз җаеңа кара инде, кызым. Безгә дисәң, бүген үк күчен. Асиям иртәгә поход китә. Тизрәк күченсәң, миңа да күңеллерәк булыр». «Асия, кая барасың?» дип сорады Гөлшәһидә олы якка чыккач. «Марый урманнарына гына». «Йөрәгең ни хәлдә?» Асия чак кына кызарып, «Мин аның кайда икәнен оныттым инде. Зинһар исемә төшерә күрмәгез», диде. Күңелле генә итеп чәй эчкәч, Гөлшәһидә белән Фатихәттәй кайтырга җыена башладылар. Шул чакта кемдер килде. «Тагын шул Сәләхтер инде», диде Хәтирә апа өстәл яныннан торып. Бу вакытта Асия үз бүлмәсенә киенергә дип кереп киткән иде. Таныш врач Сәләхне күргәч, Гөлшәһидә бераз аптырап калды. Сәләх тагы да ныграк аптырады. «Сез ничек биредә?» «Ул хәзер бездә тора», диде ишектән чыгып килгән Асия. Ак чәчәкләр. Алтынчы бүлек. Гөлшәһидә эштән иртә кайтты. Бер кулында акбур пакеты, икенчесендә абойлар тиргәге иде.
Әле кичә көтмәгәндә бу өйдә Сәләхне күргәч, бүлмәдән баш тартырга да уйлаган иде. Озата чыккан Асиягә дә 2 тәкә башы бер казанга сыймый дип әйтте. Асия үзенә хас турылык белән Сәләхкә тәкә башы булырга ерак әле. Ул аяк астында буталып йөрүче генә. Әгәр безгә күчмәсәң, гомергә дошман булам, дип җавап бирде. Әйе, нәкъ шулай, дошман булам дип әйтте. Гөлшәһидә шишенгән арада Хәтирә апа Асияләрнең походларын кичектергәнлекләрен, Асияның шул турыда кайтып әйткәннән соң тагын каядыр чабып чыгып киткәнлеген сөйләде. Хәзер бүлмәне рәтләп алам әле, Хәтирә апа. Әзрәк җылы су кирәк булыр. Гөлшәһидә чемоданыннан искерәк халат алып киде дә башына яулык бәйләп эшкә кереште. Иске абойларны барысын кубарып ташлады. Аннары Асияның чаңгы таягына пумала бәйләп, түшәмне юарга, акларга тотынды. Аклап бетергәч, крахмалдан җилем кайнатып, абойларын ябыштырды, идәннәрне юды. Бәләкәй бүлмә ак кием кигән кызга охшап китте. Башта ук Гөлшәһидәгә тегесен-монысын булышып йөргән Хәтирә апа ниһаять идән уртасындагы урындыкка утырды да, 2 кулын тез башларына чабып, уңган кыз кар өстендә казан кайнатып, кызыл прәннек пешерә дип әйтәләр иде, синең турыда булган икән, диде. Без күпме җыенып булдыра алмаган эшне күз ачып йомганчы ялт иттердең бит. Кирәк булгач эшлисең инде, Хәтирә апа. Эш астында үскәнлеген күренеп тора шул. Минем Асиям бераз нәзберәгрәк. Кулда гармун, авызда җыр. Гомерен ничек үткәрердер белмим. Мин бит торган хәтле тормам инде. Хәтирә апа яулык почмагы белән күзләрен сөртеп алды. Үз башына төшкәч, барысын да булдырыр әле, юк өчен кайгырмагыз, диде Гөлшәһидә. Хәзер аның шундый чагы. Үзем дә шулай дип торам да, белмим тагы. Асия яшендә минем 2 балам бар иде инде. Гомерлегенә булмадылар, мискеннәрем. Гөлшәһидә бер уңайдан олы як идәнне дә юып чыкты. Аннары үз башын алмаштырып сәгатькә карады. Хәтирә апа, кибетләр ябылмаган икән әле. Мин йөгереп кенә барып, карават сатып алып кайтыйм әле. 2 барыйк, чана белән алып кайтырбыз. Юк, мәшәкатьләнмәгез, Хәтирә апа. Кибет янында чаналы кешеләр тора. Гөлшәһидә киенде дә чыгып та китте. Ярты сәгатьтән пружиналы ак тимер караватны өй алдына сөяп куйдылар. Өйгә кертмәдем, бүген бүлмә яхшылап кипсен әле, диде Гөлшәһидә шишенә-шишенә. Салкыннан аның яңаклары алсуланган иде. Бүген сандык өстендә генә йоклармын. Асия белән бергә йокларсыз? Раскладушкабыз да бар. Тамагым кипте әле, Хәтирә апа. Самавар куеп җибәрим микән? Диде тик тора белмәгән Гөлшәһидә. Самаварым өлгергән инде, диде Хәтирә апа бу тәкъдимгә шатланып. Шәйләр эчеп җибәрсәм, үземнең дә баш авыртуларым бетә. Гөлшәһидәнең авылдан китергән күчтәнәчләре бар иде әле. Шулар белән бик тәмләп, сөйләшә-сөйләшә чәй эчтеләр. Хәтирә апаның кызыл битенә бөрчек тир чыкты. Ияк астыннан бәйләнгән яулыгын шишеп, яшь киленнәрчә колак артыннан кайтарып бәйләп куйды. Каклаган каз ашамаганыма 1 гомер булган иде. Инде нәфесем басылды, диде ул каз канатын кимерә-кимерә. Ул казны үстергән, каклаган кешегә Ходай теләгәнен бирсен. Хәзер амин тота, дип уйлады Гөлшәһидә, һәм ихтыярсыздан Шамаилгә карап алды. Ул динле семьяда үсмәде, шуңа күрә динле кешеләрне күрү аңа сәеррәк иде. Хәтирә апа яулык чите белән маңгай тирләрен сөртеп хәйләле генә елмайды да, Гөлшәһидәне гаҗәпләндереп: "Син инде, кызым, мине бер Казан абыстайы дип уйлыйсың", диде. Шамаилгә әллә ничә карап алдың? Ахрысы иске язуны танымыйсың? Без үскәндә бу язу түгел, латинда беткән иде инде. Бу Шамаилдә, кызым, Аятел Көрси язылмаган. Анда Тукай шагыйрь сүзләре: "И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы", дип укыды Хәтирә апа көйли төшеп. "Шулаймыни?" дип елмайды Гөлшәһидә. "Мин тагы, каян алдыгыз соң моны? Элек саталар идемени?" "Юк, сатмыйлар иде. Әллә Ижбуби карьясендә, әллә белмим тагы кайда Касыймхан атлы бер бик укымышлы хәлфә бар дип сөйлиләр иде. Картым шул хәлфәдән махсус алдыртты. Мәрхүм китап ярата торган иде. Муллалар белән дә гел бәхәскә керә торган иде. Муллалар мөселман өендә Коръән сүзе генә булырга тиеш дип, бу бузык әйберне чыгарып атарга кушалар иде. Картым аларны тыңламады.
Ул мөселман өендә китап сүзе булырга тиеш иде. Тукай шагыйрьне бик ярата торган иде мәрхүм. Әнә теге почмакка аягын бөкләп утырыр иде, асулы кадимчене укып җибәрер иде. Без хатын-кызлар теге яктан өелешеп карап торыр идек, исебез китеп. Әртислек җене бар иде үзендә. Асиям да әтисенә охшаган. Ирем яшь чакта приказчиклар клубында хатын кеше булып театрда да уйнаган дип сөйләделәр. Шын булгандыр. Өйдә дә әнкәй мәрхүмәнең асыл күлмәген киеп, башына француз яулык ябынып, әллә ниләр кыланып бетә торган иде. Бер көнне шулай картым хатын-кыз булып киенеп, кәмит күрсәтеп торган чагында, күршебез Бәрбәрия карчык килеп керде үзебезгә. Без хатыннар хур булдык дип торабыз. Бәрбәрия әбинең авыр туфрагы җиңел булсын, кеше яманлый торган гадәте бар иде. Картым бер дә югалып калмады. Бәрбәрия әби белән ипле генә күреште дә, үзен изге хан кызлары кабрен зиярат итәргә килгән бер мусафир карчык дип әйтте. Шундый сөйли бит, энекәем, күзен дә йоммый, көлми дә. Тәки ышанды Бәрбәрия әбиебез, чәй эчәргә чакырып китте. Алла буйырса, насыйп булса, Тәңре миңа дигән нигъмәтне сезнең өстәргә куйган булса, керермен Бәрбәрия, керермен, ди. Без кеше якта аяктан егылырга җитешеп, шаркылдашып көләбез. Шундый маһир бер кеше иде инде картым. Театр уйнавы өчен пешән базарында тотып кыйнаганнар да иде үзен. Барыбер үзенекен итте. Үлгәнче театр уйнавын ташламады. Бу Шамаилне картым белән Тукай шагыйрь төсе итеп саклап тотам. Мин әле Тукай шагыйрьне күмәргә алып барганнарында хәтерлим. Безнең әткәйләр пешән базарына каршы якта торалар иде. Безне кызларны урамга чыгармадылар. Тәрәзә пәрдәсе ярыгыннан гына карап тордык. Бер галәмәт халык иде. Бөтен Казан купкан дип сөйләделәр. Еламаган кеше калмады. Стенадагы герле сәгать ыңгыраша-ыңгыраша 10-ны сукты. Гөлшәһидә борчылып, «Асия, гел шулай соң кайтамы?» дип сорады. «Гармуны өйдә, озак тормас инде», дип җавап бирде Хәтирә патыныч кына. «Әллә концертларда да катнашамы?» «Катнашмаган җире юк. Радиода да җырлаталар үзен. Бигрәк музыка җанлы бала инде. Яшь чагында шундый таланты барлыгын кем белгән аның? Музыка мәктәбенә йөрткән булыр идем. Дөрес, гөнаһысын өстемә алыр хәлем юк. Бер укытучысы өйгә килеп тә әйтте. Кызыгыз музыкага бик һәвәс диде. Ләкин картым үлгән ел иде. Кайгыдан зиһенем таралган, ак белән караны аермыйм. Аннары кыз баланы музыкага өйрәтү Татарда кайчан булганы бар. Без кыз чакта кубызны да әтиләрдән яшереп кенә чиертә торган идек. Музыка базар чатында хәер-садака соранучы гарип гурабага гына кирәк ул диләр иде. Гармунны Асиям авырып китеп, бик яман сулый башлагач кына, бераз күңеле ачылмасмы дип сатып алып биргән идек. Асия кайтып керде. Башында сай гына ак бүрек, өстендә тар гына ак якалы, нечкә билле кара пальто. Битләре салкыннан ут кебек яна, күзләре уйнап тора. «Күңеле булган әнкәйнең, чәй эчәргә иптәш табылган», диде Асия чишенә-чишенә. Кайда бу кадәр озак йөрдең дип сорарга яхшы түгел иде. Кирәк дисә үзе әйтер. Күрәсең, Асия әнисенә дә сөйләми, һәм әнисе үзе дә сорарга ашыкмый. «Юләркәем», диде Хәтирә апа кызына. «Башта син Гөлшәһидә апаңның бүлмәсен кереп кара». Асия ишекне ачты да, инде кибә башлаган алсу ак абойлары белән көлеп торган бүлмәгә таң калып, «Ай, матур булган!» дип сокланып кычкырып җибәрде. «Ничек шул кадәр тиз эшләделәр?» «Юләркәем, кем эшләсен? Гөлшәһидә апаң үзе мачтыр!» Асия билгеле ышанмады. Ул үз бүлмәсенә кереп киемен алмаштырып чыкты. Гаҗәп икән, бер кием кешене шат күңелле итеп күрсәтсә, икенчесе аның моңсулыгын ярып сала. Әйе, сиздермәскә тырышса да, Асия моңсу иде. Бер чынаяк чәй эчәр-эчмәс кулына гармун алды. Башын кыңгыр салып, сагыну көен уйнап җибәрде. Күзләре ярым йомык, тик борын яфраклары гына дерелди. Кыңгыр чәчен ак каптырма белән җыеп артка тиеп куйган. Муены белән ияге булай да нәфис. Инде чәчен дә җыйгач, тагын да чибәрләнгән кебек. Гөлшәһидә онытылып тыңлап утырды. Күз алдына авылы, аннары Мәскәү, яшьлек гостиницасы.
Аның тәрәзәсеннән хыялый сарай булып күренгән университет бинасы килде. Менә ул гаҗәеп съездлар сараенда утыра кебек, Кремльдә йөри кебек. Юк, ул инде халык белән шыгрым тулы клубларда, чая ферма кызлары янында, толыпка төренеп кышывой чанада бара кебек. Ә Әхлетдин абзый юртак атын әйдәп, тавышын дугадагы кыңгырауча чыңлатып, «Эй, глидик!» дип озын юлдагыча моңлы итеп кычкыра кебек. Ул Асия янына барып утырды, иң башыннан кычып алды. Ә Асия бер көйгә икенчесен, өченчесен ялгап һаман уйный бирде. Гүя ул музыка теле белән үзенең эш серләрен, сагынуларын сөйли иде. Кайда икән Илдары? Хатлар алышалармы? Әсәләх монда ник чуала? Әллә бүген дә бергә булганнармы? Асияның аңа чын мөнәсәбәте ничек? Ул Сәләх турында барысын да белә микән? Хәтирә апа ни уйлый? Соң кайткан өчен кызын ачулану түгел, ник озак йөрдең дип сорамады да. Бу аның кызына шулай тирәнтен ышануымы, әллә гамьсезлегеме? Хәтирә апа кухня якка чыккан иде. Гөлшәһидә Асиядән «Нигә болай моңланасың?» дип сорады. Җавап урынына Асия аның күкрәгенә капланды. Авыр миңа, Гөлшәһидә апа. Хатлар белән генә юанып яшәү авыр, диде. Соңгы вакытта хатлары да килми башлады. Менә 3 ай инде. Тагын кайдадыр боз диңгезләре астында йөриләр микән? Бу бит нәкъ сугыштагы шикелле. Гомер буе шулай булачак. Уйласам котларым оча. Нигә Гөлшәһидә апа берәүләрнең бәхетләре бик ансат килә, икенчеләрнең... Асия бәгърем, кирәкми, өзгәләнмә. Күрәсең, ансат килә торган бәхет безнең ишеләр өчен түгел. Килсә дә, без аңардан тәм таба алмас идек шикелле. Әллә чыннан да шулай микән? Ачуым килгәндә онытырга да телим үзен. Аннары тагын. Мәхәббәт тормышны ямьләндерә, бизи, рәхәт бирә диләр. Ә мин хәзергә аның гел газабын гына татыйм. Бәлки, бер көн ул бөтенләй дә әйләнеп кайтмас. Ә мин аны һаман көтәрмен. Асия тагын гармунын сызды. Ул ниндидер көй эзли иде кебек. Гөлшәһидә кулы белән аңа җиңелчә генә кагылып алды да, әкрен генә җырлый башлады. Сызлама, әрнемә юксынып йөрәгем. Сагынып, саргаеп, өзелмә үзәгем. Нинди җыр бу, Гөлшәһидә апа? Дип сорады Асия, Гөлшәһидә җырлап бетергәннән соң. Безнең авыл җыры. Композиторы кем? Әллә тагы. Асия инде яңа җырның көен уйный иде. Сүзләрен дә отарга теләп, Гөлшәһидәдән кабат җырлавын үтенде. Хәтирә апа күптән инде ишек яңагына сөялеп тыңлап тора иде. Кызлар үзенә таба борылгач, күз яшьләрен күрсәтмәс өчен тиз генә ишек артына яшеренде. Асия, диде Гөлшәһидә җырлап туктагач. Бер нәрсә әйтсәм, ачуланмассыңмы? Миңа калса, берәүне яратып, икенче берәү белән йөреп булмый. Мин йөрмим, Гөлшәһидә апа. Әсәләх, дип туп-туры сорады Гөлшәһидә. Ул миңа эчем пошканда гына кирәк. Асия, син беләсеңме? Сөйләмә, Гөлшәһидә апа, бу турыда. Синең эчең пошмый торгандыр. Син эч пошуның ни икәнен белми торгансыңдыр. Бу котычкыч. Беләм, Асия. Эчемдә поша, бик күңелсез минутларым да була, ләкин чыдыйм. Ә чыдарлык булмаганда, анда да чыдыйм. Асия башын иде. Кирфекләрен түбән төшерде. Гөлшәһидә аның иңбашларыннан кочты. Аның үзенең дә күзенә яшь тыгылган иде. Ул Мансур турында, Диләфрүз турында әрнеп уйлады. Ак чәчәкләр. Җиденче бүлек.
Заводтагы беренче приемга Гөлшәһидә бик нык дулкынланып барды. Әмма әгәр берәрсе ник дулкынланасың, нигә күңелең борчыла дип сораса, ул тәгаен генә әйтеп тә бирә алмас иде. Борчылырга болай бер сәбәп тә юк шикелле. Әле көндез үк парткомга шалтыратты. 3 врачка 3 бүлмә әзер, 15ләп авыру язылган дип әйттеләр. Димәк, барырга да карарга? Ә күңел урынында түгел. Нәкъ актыккы имтиханга кергәндәге кебек, сөенә дә, курка да. Бер карыйсың, каядыр гаҗәеп бер матурлык дөньясына очасың кебек. Икенче карыйсың, әллә кайдан биектән абынып төшәсең кебек. Ул үзе белән янәшә атлаучы Маһирә ханымга һәм 3нче врачка тиз генә карап ала. Аларның нәрсә уйлауларын белергә тели. Ләкин алар каршы искән салкын җилдән йөзләрен бияләй белән каплап, иелә төшеп атлыйлар, сөйләшмиләр. Олы кешеләр бит, Гөлшәһидә кебек ялгыз ярым да түгелләр. Өйләрендә семьялары көтә. Бәлки, алар Гөлшәһидә үгетләгәнгә генә риза булганнардыр. Ә хәзер эшләреннән аны тиргәп баралардыр. Аларны завод директоры, партком секретаре һәм завком председателе өчәүләп каршы алдылар. Врачларның туңганын күргәч, директор шунда ук аларны кабинетына алып кереп, кайнар чәй тәкъдим итте. Гөлшәһидәнең аз гына да эчәсе килми иде. Әмма ул бу тәкъдимгә үлеп эчәсе килгән Маһирә ханымнан да бигрәк шатланды. Авыруларны кабул итү өчен билгеләнгән бүлмәләр якты, җылы иде. Приемга килүчеләргә утырып торыр өчен урындыклар әзерләгәннәр. Монысы да Гөлшәһидәне сөендерде. Врачларны күргәч, көтеп торучылар барысы да бер тавыштан исәнләштеләр. Башкалар ничектер тагы? Гөлшәһидә үзе бүген авыруларга аеруча игътибарлы булырга тырышты. Җентекләп карады, җентекләп сораштырды. Киңәшләр бирде, дарулар язды. Бер хатынга эш урынын алмаштырырга киңәш итте. Дирекция белән үзе сөйләшәчәген әйтте. 2 кешене профессорга күрсәтергә дип язып алып калды. Менә ни бары шул. Карап торсаң, бик гади эш. Ә Гөлшәһидәнең күңеле шундый канәгать, әйтерсең ул дөнья күләм әһәмиятле бер эш башкарган. Йөрәгендә шундый шатлык, сөенеч, әйтерсең ул үзенең иң бәхетле көнен кичерә. Иртән больницада Әбүзәр абзыйны күреп, шатлыгын яшерә алмыйча, беренче приемның ничек үтүе турында аңа да сөйләп бирде. Профессор бик шатланды. Минем прием көнем кайчан буласын әйтерсез, мин һич шиксез барам, диде ул. Шул ук көнне Гөлшәһидәне Вера Павловна эзләп тапты. Медицина учрежденияләренең берсендә профессор Яңгураның йөрәк авыруларын хирургия юлы белән дәвалау турында гаҗәп кызыклы лекциясе була икән. Бөтен медиклар тыңлап калырга телиләр. Сиңа аеруча кирәк, бу синең темаң иш, диде Вера Павловна Гөлшәһидәнең икеләнеп калуын күргәч. Һәр төрле гайбәтләрдән өстен тора белергә кирәк, Гүлчкә җаным. Гөлшәһидә бераз уйлап торды да барырга риза булды. Һәм менә алар халык белән шыгрым тулы зур залның арткы рәтләренең берсендә утыралар инде. Көчле алкышлар астында профессор Яңгура трибунага чыкты. Халыкка әдәп белән баш иде. Яхшы ораторларга хас гаҗәп бер осталык белән лекциясын башлап китте һәм тыңлаучыларның игътибарын ахыргача биләп алды. Гөлшәһидә барысын да онытты. Фатихат тәйнең шул тычкан бәбәк дип кисәткән сүзләрен дә бер генә тапкырда исенә төшермәде. Яңгура сихерләде кебек. Беренче минутта Гөлшәһидә башын ничек сузган булса, соңга кадәр шул рәвешен үзгәртмәде. Яңгураның фикерләре кыю, мавыктыргыч, мисаллары таң калырлык иде. Гөлшәһидәгә хәтта моннан соң йөрәк авыруларын дәвалау буенча терапевтларга эш тә калмады кебек тоелды. Кайчандыр хирургия өчен тыелган, хирург пычагы кагылырга рөхсәт ителми торган чикләр бүген әллә кайда артта калдылар инде. Бүген хирургия заманының җиңүчән адымы белән бергә бара. Аңа нинди генә юллар белән булса да каршы туру файдасыз. Хәер, хәзер аңа бары тик бер урында катып калган, яңаны төшенә алмаган, дөресрәге, аңардан курыккан кешеләр генә каршы килгән булып маташалар. Ышаныч, дәрт, ашкыну белән әйтелгән бу гомумирәк сүзләрдә дә Гөлшәһидә ясалмалык сизмәде. Аңа калса, Яңгура нәкъ менә шулай гына сөйләргә, шулай гына әйтергә тиеш иде кебек. Гөлшәһидә Яңгура аларны трибунадан күрми дип уйлаган иде. Ләкин лекция бетеп, бик күп сорауларга җавап биргәннән соң, Яңгура ике ягында да басып торган халыкка баш ия-ия, туп-туры Гөлшәһидәләр янына килде һәм тирән хөрмәт күрсәтеп исәнләште. Әсәрләнүе әле басылмаганга,
аңардан ялкын, дәрт бөркелеп тора сыман, күзләре ялтырый, йөзе илһам нуры белән балкыган. Искиткеч матур һәм сөйкемле иде бу минутта яшь профессор. Без менә Гулечка белән хирург булмавыбызга үкенеп утырдык әле, диде Вера Павловна шаян гына. Сез, Фазылҗан Җангирович, нәкъ шигырь укыган төсле. Гафу итегез, Вера Павловна, хәзерге шагыйрьләрнең шигырьләрендә су күп була диләр. Әллә минем лекциямдә шундый юш булып чыктымы? Ни сөйлисез? Вера Павловна кечкенә кулын селекте. Мин мондый тирән фәнни лекцияны күптән тыңлаганым юк иде. Рәхмәт. Ә менә Гөлшәһидә ханым башкачарак фикердә бугай. Яңгура Вера Павловна белән сөйләшсә дә, күзләре Гөлшәһидәдә генә иде. Гөлшәһидә моны сизенгәнгә тизрәк чыгып китү ягын карады. Ашыкмагыз, мин сезне машинам белән узатам. Гөлшәһидәнең күз карашында тыю ишарәсе чагылды. Сез мине аз гына да хөрмәт итмисез ахырсы, Гөлшәһидә ханым, дип пышылдады Яңгура, Вера Павловна киемен киеп, көзгө алдына эшләпәсен төзәтергә китеп баргач. Мин сезгә бу турыда бер әйткән идем инде, Фазылҗан Җангирович. Комплимент әйттермәгез, зинһар. Әгәр хөрмәт итмәсәм, мин монда килер идемме соң? Яңгура аңа башын иде. Ул чагында сезне минем балдыскайның гайбәтләре борчый булса кирәк. Аңа исегез китмәсен. Ул мискенкәй кояшны учы белән капламакчы була. Яңгура Гөлшәһидәгә пальтосын кияргә булышты. Зинһар, Фазылҗан Җангирович, бу турыда да артык сөйләшмик. Югыйсә чын бик каты ачуланачакмын. Гөлшәһидә никадәр генә каршы килеп маташса да, Яңгура шундый салкында сезне җәяү кайтараммы соң дип, Вера Павловна белән икесен дә машинага утыртты. Кая алып барыйм дип сорады. Гөлшәһидә Вера Павловнаның адресын әйтте. Ләкин соңыннан машинадан төшкәч, Гөлшәһидә Вера Павловналарга керергә теләмәде. Әзрәк тарткалашканнан соң, Вера Павловна аны трамвайга кадәр озата барды. Ул сине ярата, Гулечка, үлеп ярата. Мин хатын кеше. Мин чын белән ялган хисне айырам. Лекциясендә ул сиңа карап кына, синнән илһам алып кына, синең өчен генә сөйләде бит, диде Вера Павловна Гөлшәһидәне култыклап алып. Ә Гөлшәһидә йөзен пальто якасына яшереп, аска карап эндәшмичә барды. Урамны кар яктысы гына яктырткан. Утлар әллә сүнгән, әллә кабызырга онытканнар. Кешеләр йөгерә атлый узалар, кар шыгырдый, агач ботакларын сыкы сарган. Әгәр минем урынымда син булсаң, нишләр идең? Дип сорады Гөлшәһидә бераздан. Минме? Мин уйлап карар идем, диде Вера Павловна чаягына. Бу назлы хатын-кыз телендә мин риза булыр идем дигән сүз иде. Гөлшәһидә эндәшмәде. Дөресен әйткәндә, ул Фазылҗан лекциясенә Мансурны күрергә дип килгән иде. Ләкин Мансур юк иде. Ул, күрәсең, Гөлшәһидә йөргән бөтен юллардан кача. Икенче көнне больница каршына җиңел газ машинасы килеп туктады. Пальто өстеннән кажан кигән урта яшьләрдәге бер кеше машинадан төшеп туп-туры вестибюльгә килеп керде дә Гөлшәһидәне сорады. Гарифулла абыең килгән дип әйтегез үзенә, диде ул сестрага. Бераздан Гөлшәһидә югарыдан йөгереп төште һәм ачык чырай белән райком секретаре алдына килеп басты. Әйткәч ышанмадым да, диде ул кул биреп күрешкәннән соң. Гарифулла абзый, ничек килеп чыктыгыз әле? Безнең яклар исәннәрме? Бик исәннәр. Сиңа күп итеп сәлам җибәрделәр. Кирип хәлеңне белергә куштылар. Я, ничек урнаштың? Бик кыйналмыйсыңмы? Рәхмәт инде, Гарифулла абзый, хәл белә кергән өчен. Әйбәт кенә урнаштым әле. Торак мәсьәләсе ничек? Булды, Гарифулла абзый. Югыйсә, өлкә комитеты секретарына керергә исәп бар иде. Рәхмәт, аларны борчымагыз инде, Гарифулла абзый. Кич белән өйгә рәхим итегез, күреп китәрсез. Икенче килгәндә өеңне дә кирип карармын әле. Бүген вакытым тар. Районга җыелышка кайтып җитәргә кирәк. Хәзергә сау булып тор, Гөлшәһидә алайса. Гарифулла көтмәгәндә ничек килеп чыккан булса, шулай ашыгыч китеп тә барды. Ләкин аның килеп чыгуы Гөлшәһидәгә гаҗәеп бер тынычлык һәм ышаныч китерде. Юк, ул ялгыз түгел, аны онытмаганнар. Ул үзе дә алардан бер кайчанда аерылмаячак. Шул ук көнне Гөлшәһидә эштән соң деканатка китте. Вера Павловна кандидатлык минимумы өчен кирәкле программаларны әзерләп куярмын дип кичә вәгъдә иткән иде. Әллә инде хәзерге заманның һавасы да кеше күңеленә ияреп йөри шунда. Кичә шыгырдап тора иде.
Бүген күр, ничек сындырган. Кар булып, кар җылы сымак тоела. Йомарлап алып кемгәдер атып бәрәсе килә. Бу теләк Гөлшәһидәнең күңелендә үскәннән үсә. Инде еракта, томан эчендә әлеге кемдер үзе дә тонык кына шәйләнә кебек. Гөлшәһидә үзе дә сизмәстән кар ала, адымнарын кызулата. Ашыга ул, әлеге шәүләгә тизрәк җитәргә ашыга. Менә деканат урнашкан бина. Гөлшәһидә уйларыннан айныгандай туктады. Кинәт аңа уңайсыз булып китте. Кулына йомарлаган карны ташлады. Юл буе Фазылҗан турында гына уйлады бит. Вера Павловна аны ачык чырай белән каршы алды. Әмма кичәге хәлләр турында алар сөйләшмәделәр. Тик Гөлшәһидә кирәкле материалларны алып китәргә җыенгач кына Вера яңгураның шалтыратуын, кәефләрен соравын әйтте. Верочка, нигә миңа боларны сөйлисең? Диде Гөлшәһидә хәтере калып. Нигә күңелемә вәсвәсә саласың? Шулай дигән булды. Ә үзе җан тынычлыгын җуеп, шимбә көн Асия белән театрга барды. Николай Максимовичның уйнавына таң калып карап торды. Ул бер карт ролен уйнады. Бу уен Гөлшәһидәне тетрәтте. Моңарча әле аның бер кайчанда шундый югары сәнгатьне күргәне юк иде. Сәхнәдә артист Николай Максимович юк иде. Сәхнәдә үзенең кайгысы, шатлыгы, уйлары һәм хисләре белән бер карт яши иде. Аның хәрәкәтләре белән тавышы гына түгел, хәтта сулышы, җаны да карт иде. Спектакльдән соң Гөлшәһидә белән Асия сәхнә артына керделәр. Николай Максимович үзенең бүлмәсендә гримнарын юып утыра иде. «Кемне күрәм!» дип урыныннан сикереп торып Гөлшәһидәнең кулын үпте һәм аңа тәбрикләү сүзен әйтергә дә ирек бирмичә тезеп китте. «Мине алырга килдегезме? Минем йөрәк ярыйсы әле. Ә менә сезнеке ничек? Сизәм, наяным. Минем күзләр күпне күрә. Театрга килүегез дә юкка түгел». Гөлшәһидә бик курыкты. Кешеләр бер карауда ук сизәрлек үзгәреш бар микән ни соң аңарда? Ак чәчәкләр. Сигезенче бүлек. Алексей Лукич, минем сезгә бер тәкъдимем һәм үтенечем бар. Әбүзәр Гиреевич белән дә сөйләшкән идем. Безнең бүлеккә ялкынлы фотометр сатып аласы иде. Ялкынлы фотометр? Дип кайтарып сорады Алексей Лукич. Фотография ачмакчы буласызмы? Профессор кисәткәннән соң Гөлшәһидә Алексей Лукичның тиз генә риза булуын көтмәсә дә, аның бу сүзләреннән аптырап калды. Моны ничек аңларга? Шаяртамы? Алексей Лукич андый кеше түгел шикелле. Көлү юләрсетүме? Гөлшәһидә үзе андый ахмак нәрсә әйтмәде шикелле. Әллә өлкәннәр барында кирәкмәгән җиргә борыныңны тыкма дип әйтүеме бу? Алексей Лукич, ничек инде? Менә дигән яңа аппаратлар бар чагында диагностиканы һаман иске методлар белән алып бару мөмкин түгел бит. Әгәр бөтен больницаны яндырсак, диде Алексей Лукич аз гына да үзгәрмичә. Гөлшәһидәнең күңеленә бик хәтәр шик төште. Әллә Алексей Лукич административ эшләр белән күмелеп, яңа әдәбиятны карап барудан туктаганмы? Әллә аның ялкынлы фотометр турында бөтенләй ишеткәне дә юкмы? Юрий мәгънәсез сораулар биреп, үзенең наданлыгын гына Гөлшәһидә алдында яшермиме? Мәскәү больницаларында мин ул фотометрны үз күзем белән күрдем. Газ белән эшләсә дә, бернинди янгын хәтәре юк. Берничә минут эчендә канның бөтен химик составын әйтеп бирә. Күпме тора? Дип сорады Алексей Лукич сүрән генә. Гөлшәһидә әйтеп биргәч, башын чайкады. Андый сумма безнең сметада юк. Быел булмаса, киләсе елда булыр. Сметага кертик. Белмим, андый сумманы үткәрерләр микән? Дип Алексей Лукич һаман үзенекен кабатлады. Безгә бит Гөлшәһидә Бадриевна иң кирәкле инструментларны сатып алыр өчен дә акчаны кысып кына бирәләр. Әнә сезнең бүлектә Риворотчи аппаратын ватканнар, юнсезләр.
Шуның яңасын алырга акча таба алмыйча башымны кашып утырам әле. Арыслан булып, арыслан да үзеннән биек сикерә алмый. Юк, мин ышанмыйм, Алексей Лукич. Сез мине гафу итегез, бу безгә чит фәлсәфә. Ярсып, кабынып китәргә әзер Гөлшәһидәгә Алексей Лукич озак кына карап торды да, тагын башын чайкап куйды. Аннары өстәлдә яткан кенәгәне япты. Бу китәргә мөмкин дигән сүз иде. Гөлшәһидә чыкты. Ә вестибюльдә алар Мансур белән чак кына маңгайга маңгай бәрелешмәделәр. Икесе дә шып туктадылар. Гөлшәһидә күзләрен зур ачып Мансурга туры итеп карады. Мансур исә шунда ук керфекләрен түбән төшерде. Һәм ашык-пошык исәнләшкәч, хирургия бүлегенә кереп китте. Аны анда консультациягә чакырганнар икән. Өенә Гөлшәһидә бик күңелсез кайтты. Соңгы көннәрдә яхшы ук сиздерә башлаган күңел тынычлыгы тагын югалды. Йөрәгендә тагын өермә купты. Асиядән хат бар, диде Хәтирә апа Гөлшәһидәнең күңелсез кайтып керүен сизмичә калып. Рәхмәт, диде Гөлшәһидә, ананың хәтерен калдырмаслык дәрәҗәдә генә ачык чырай белән. Без тауларга менәбез, дип язган иде Асия. Югарырак менгән саен мин сезгә, врачларга, Әбүзәр абзыйга, Маһирә апага, сезгә һәм башкаларга рәхмәт укыйм. Йөрәгем бер генә дә авыртмый, тыным аз гына да кысмый. Әбүзәр абый дөрес әйткән иде. Мин тау кәҗәсе. Кирәк икән трамплиннардан да сикерәм, чаңгыда канатлы кош кебек таулардан тауларга очам. Мин икенче катка менә алмаган ширләшкә бүген тауларга күтәреләм. Мин мондый бәхетне, яшьлек, сәламәтлек бәхетен, югары менү, канатлану бәхетен моңарчы шушы хәтле мул итеп һич татыганым юк иде. Рәхмәт. Мең рәхмәт врачларга. Шуннан соң ул Илдардан хатлар алганлыгын, бик шатланганлыгын, биегәнлеген язганда, теге үзебез сайлап алган бәхет турындагы сөйләшүебез исегездәме, Гөлшәһидә апа, дип сораган. Гөлшәһидә уйга калды. Мансур белән вестибюльдәге очрашуы күз алдына килде. Йөзен ике кулы белән каплады. Юк, Гөлшәһидәнең үзе сайлап алган бәхете юк. Үз шатлыгың булмаса, кеше шатлыгына гына сөенеп булмый икән шул. Гөлшәһидә терсәгенә таянып, караңгы бүлмәдә караңгы тәрәзәдән карап бер үзе утыра. Уклау башы белән аркасына төртүчесе юк иде шул хәзер аның. Башында уй да, йөрәгендә хис тә калмаган, барысы кипкән, кырыган, бузга сарылган кебек. Хәтта күздән яшь тә чыкмый. Мондый хәлне Гөлшәһидә беренче кичерми. Элек тә шундый хәлләр булгалы иде. Тик бусы бигрәк читене шикелле. Зәгыйф рухлы кешеләр шундый төшенкелектән соң я акылдан язалар, я агы ишәләр. Гөлшәһидәнең холкы кинәт кабынып, кинәт сүрелә торган булмаганлыктан, икенче көнне дә аңарда кискен үзгәреш күренмәде. Иртән ул эшкә башка вакытлардагыча җилкенеп, канатланып бармады. Аның йөзе ап-пак, күз төпләре күгәрә төшкән иде. Больницага кереп, халатын кияргә дә өлгермәде. Аны хәле авырайган авыру янына чакырдылар. Гөлшәһидә палатага барып кергәндә, кулына шприц тоткан Диләфрүз авыру янында аптырап басып тора иде. Гөлшәһидә авыруның кулыннан тотты. Тамыр тибеше бөтенләй сизелми. Йөрәген тыңлады, типми. Авыру үлгән иде. Авыруны төнге сәгать 1ләрдә алып килгәннәр. Ул каяндыр бик ашыгып кайткан чагында урамда егылган. Больницада уколлардан соң аңына килгән, төнне ярыйсы тыныч үткәргән. Ә иртән дежур врачның кисәтүенә дә карамастан торып бәдрәфкә чыккан. Һәм бу мәгънәсез үлем Гөлшәһидәнең зиһенен тәмам таратучы актыккы тамчы булды ахрысы. Профессор обходы вакытында ул авыруның диагнозын 2 тапкыр бутап әйтте. Беренчесендә профессор әдәпле генә төзәтте. Әйе, гафу итегез, диде Гөлшәһидә тиз генә. Ләкин икенче авыру янында тагын буталды. Әмма үзе хатасын сизмичә сөйләвен дәвам иттерде. Профессор урыныннан торды. Сезгә ни булды? Дип кырыс кына сорады ул французча. Икенче игътибарлырак булуыгызны үтенәм, дип ишеккә юнәлде. Иң каты шелтә иде бу. Гөлшәһидә аптырап, бер үзе палата уртасында басып калды. Авырулар да күңелсез хәл булып алганын сизенеп, уңайсызланып, эндәшмәделәр.
Летучкада профессор кеше күзенә күренмәслек итеп әрләр дип көтте Гөлшәһидә. Ләкин летучкада профессор аның исемен дә телгә алмады. Монысы Гөлшәһидә өчен тагын да авыррак булды. Ә чыгып барганда ишек төбендәге шкаф ышыгында Сәләх Саматовның янындагы врачларга делегат апаны ничек яклыйбыз? Ләм-мим! Дип мыскыллы тавышы ишетелде. Гөлшәһидә адымнарын әкренәйтте. Тегеләр аны күрмиләр идеме? Әллә күрмәмешкә генә салыналар идеме? Клавдия Сергеевна хихылдап, «Бу сиңа җәмәгать тәртибендә күз буяу түгел шул», дип өстәде. Гөлшәһидәнең йөзенә кан йөгерде. Яңакларына шәписе килде. Ләкин тыелып коридорга чыкты. Нәрсәнедер исенә төшерергә теләп, бераз уйланып торды. Әйе, моннан бер атна чамасы элек санитаркалардан берсе аңа кәгазь кисәге китереп биргән иде. «Идәннән таптым, сез төшермәдегезме?» диде. Бу кемнеңдер кемгәдер язган интим хатыннан бер бит иде. Гөлшәһидә минеке түгел дип кире кайтармакчы иде дә, кәгазьдә сүз үзе турында барганлыгын аңлап, өстәл тартмасына тыкты. Хәзер шул язуны исенә төшереп, тиз генә кабинетына керде дә, аңа яңадан күз йөртеп чыкты. Шуларныкы, кояштыр шуларныкы. Төш вакытлары якынлашканда, Гөлшәһидә янына Диләфрүз борчылып килеп рецепт күрсәтте. «Монда ялгыш түгелме, Гөлшәһидә апа?» Гөлшәһидә язуына карады да агарынып китте. Доза 2 өлеш артык күрсәтелгән иде. Бераздан Маһирә ханым борчылып килеп җитте. Аннары профессор да килде. «Сез нигә бу кадәр таркау?» дип сорады Әбүзәр абзый Гөлшәһидәдән. «Белмим», диде Гөлшәһидә башын түбән иеп. «Сез белмәгәч, кем белә инде?» Профессор кашларын җыерды. «Строфактинны 2 доза артык бирү нәрсә икәнен беләсезме?» «Бу минем тупас хатам», диде Гөлшәһидә. «Минемчә, бу җинаять», диде профессор. «Игътибарсызлык аркасында туган җинаять». «Маһирә ханым», кинәт профессор бүлек мөдиренә таба борылды. «Гөлшәһидәнең зиһене таралган. Ул терелгәнче, сез үзегез аның барлык эшенә күз колак булыгыз. Үтенәм сездән». Профессор чыгып киткәч, Маһирә ханым мөмкин кадәр йомшак тавыш белән: «Ни булды соң, Гөлшәһидә?» дип сорады. Гөлшәһидә аңа туры итеп карады да үзе сорау бирде. «Рецепт турында сезгә кем әйтте? Диләфрүзме?» «Юк, Сәләх». Гөлшәһидә иренен тешләп каядыр тәрәзә почмагына карап тора башлады. Тышта кемнеңдер сөякчел куллары төсле шәрә агач ботаклары селкенә иде. Алар гүя Гөлшәһидәгә яныйлар. Сәләхкә кем әйткән? Үзе күреп калганмы? Гөлшәһидә капыл гына Маһирә ханымга борылды. «Әйтегез әле яшермичә, Маһирә Хәбировна, сез миннән куркасызмы?» Һәрвакыт сабыр, тотнаклы һәм әдәпле Гөлшәһидәнең булай гасабилануы Маһирә ханымны гаҗәпләндерде. «Сезгә ни булды?» дип яңадан сорады ул. «Янасыз, куырыласыз шикелле. Ни өчен мин сездән куркырга тиеш?» «Әбүзәр абзый миннән ничек котылырга белмичә йөриме?» «Сезне аның кебек яратучы икенче бер кеше дөньяда бармы дип сорагыз. Әллә нәрсәләр сөйлисез, Гөлшәһидә?» «Гафу итегез», диде Гөлшәһидә күз яшен сөртеп, һәм өстәл тартмасыннан кәгазь алып Маһирә ханымга сузды. «Менә укыгыз». Маһирә ханым укыды да, җирәнеп хатны өстәл читенә ташлады. Бик озак сүз таба алмыйча торды. «Моны кем язган дип уйлыйсыз?» «Белмим. Язуы Саматовныкына охшаган түгелме?» «Ни өчен ул миңа шул хәтле пычрак ыргыта? Нишләтим мин аны, судка биримме?» Маһирә ханым уйга калды. «Мин Сәләх белән күптән эшлим. Дөресен әйткәндә, мин аны бу кадәр мәкерле, бу кадәр вак дип уйламый идем. Аның аспирантура турында сөйләнеп йөргәннәрен хәтерлим. Баштарак Әбүзәр Гиреевич аңа уңай карашта иде шикелле. Соңгы 1-2 елда аның Сәләхкә мөнәсәбәте бик нык үзгәрде. Ә сезгә Әбүзәр Гиреевичнең өмете бик зур. Ихтимал, Сәләх шуның өчен сезне яратмый торгандыр. Судка биримме соң?» дип кабат сорады Гөлшәһидә. «Анысын әйтә алмыйм. Мин мондый эшләрдә начар киңәшче, Гөлшәһидә.
Чөнки үзем бер кайчанда беркем белән дә судлашмадым. Суд минемчә һәр вакыт ике яклы. Уйлагыз әле, бәлки бүтән әмәлен табарсыз. Гөлшәһидә төне буе йокламады. Уйлады да уйлады. Ул бүген бер нәрсәне ачык төшенде. Аз яшәгән әле ул. Тагын да азрак күргән. Тормыш аның сөяленә әле бик аз баскан. Аны һәр очракка җавап табарга өйрәтмәгән. Ансат кына өйрәтмәс тә шикелле. Бу йокысыз төн нәтиҗәсендә Гөлшәһидә бер фикергә килде. Ул фикер дөрес идеме түгелме, анысын ул белми иде. Ул судлар белән маташмаска, барысын Сәләхнең үзенә әйтергә булды. Иртән ул Маһирә ханым янында Сәләхнең үзен очратты. Сәләх Саматович, нигә сез һаман шамакайланасыз? Диде ул исәнләшеп тә тормыйча. Сәләх хахылдап көлеп җибәрде. Авыз йырмагыз, диде Гөлшәһидә аңа таба бер адым атлап. Мин берәүгә дә үземнән көләргә юл куймыйм. Балалар кебек әтәчләнмәгез әле, диде Маһирә ханым ишеккә таба атлап. Сәләх тә аның артыннан иярде. Туктагыз, диде Гөлшәһидә Сәләхкә. Бер башлагач, сүзне ахырынача җиткерик. Хезмәтегезгә әзермен, дип Сәләх аның алдында кыланып баш иде. Тагын бер тапкыр әйтәм, шамакайланмагыз минем алда. Минем җитди итеп сөйләшәсем килә. Пожалуйста, товарищ делегат. Гөлшәһидә аңа янып торган күзләре белән озак карады. Сез бала түгел бит. Үзем дә нәкъ шул фикердә. Алай булгач, нигә минем делегатлыгымны мыскыллыйсыз? Виноват, политически неграмотный мин. Сәләх күзгә карап аны хурлый иде. Гөлшәһидә моны ачык сизде, җиннәре кузгалды. Ә мондый чакта ул үзе дә каты әйтә иде. Алай булгач, менә бу әшәкелегегез өчен җавап бирегез. Моның өчен политик грамота кирәкми. Миңа җавап бирмәсәгез, башка җирдә җавап бирерсез. Гөлшәһидә аңа хатны ташлады. Сәләх хатны кулына алуга утлы күмер тоткан шикелле шунда ук кире төшерде. Алыгыз да, кычкырып укыгыз, диде Гөлшәһидә. Ничек бу хат сезнең кулга килеп эләкте? Дип сорады Сәләх кыйлып төшеп. Әрсез, тупас бер кешенең бу кадәр тиз аптырап калуына Гөлшәһидә шак катты. Чебен. Кемгә бирим сезнең бу әшәке хатыгызны? Прокуроргамы? Алексей Лукичкамы? Нигә дәшмисез? Нигә булай шүрләдегез? Диде Гөлшәһидә ачы көлемсерәп. Алыгыз. Истәлеккә саклагыз ул шакшы язмагызны. Ләкин моннан соң минем алда шамакайланасы булмагыз. Яңаклап чыгарырмын. Ак чәчәкләр. Тугызынчы бүлек. Диләфрүз алдында да чукрак сукырга, күрмәмешкә белмәмешкә салынып мәңге йөреп булмый бит. Әгәр Диләфрүзнең ачыктан ачык сөйләшергә көче җитми икән, моны Гөлшәһидә эшләргә тиеш. Чөнки ул өлкәнрәк. Барысына чик куярга вакыт. Бер көнне Юрий Диләфрүзнең эштән кайткан вакытын тар бакча юлында саклап торды да, аны култыклап, Диләфрүз акыллым, ни өчен син миннән гел качасың? Дип сорады. Диләфрүз сискәнеп китте. Эндәшмичә аска карап атлады. Безнең арабыздан нинди кара мәче узды соң әле? Быел һавалар тигез тормый, әле суыта, әле җылытып җибәрә дә тамчылар тама башлый. Бүген дә шундый тамчылар тама торган җылы көннәрнең берсе. Урам халык белән тулган. Ипле генә, ашыкмый гына кайталар. Кайдандыр вакыт-вакыт борынга хуш ис килеп бәрелә. Җәй көннәрендә Акъярда җил болын ягыннан искәндә, шундый тәмле чәчәк исе борынга килеп бәрелә торган иде. Завод-фабрикалы каланың машиналар сөрөме белән тулы урамында
Мондый хуш ис кайдан килгән? Күрәсең, Диләфрүз хушбуйларга чумган. Ихтимал, ул очрашуга ашыга торгандыр. Ә Гөлшәһидә аны култыклап алган да җибәрми. Элек син бик ягымлы идең, Диләфрүз. Хатлар да яза идең. Әллә синең алда гаебем бармы? Рәнҗеттемме? Үземә турысын әйтеп бирче, Диләфрүз. Юк, сез алай уйламагыз, диде Диләфрүз калтыранып. Сезнең мине һич рәнҗеткәнегез юк. Урамның аргы башыннан берсе икенчесен узарга чамалап, бик зур тизлек белән 2 машина килә иде. Кинәт Диләфрүз Гөлшәһидәнең кулыннан ычкынды да, «Гафу итегез, ашыгам», дип шул машиналар арасына ташланды. Берсе аны чак бәреп йокмады. Колакны ярып тормозлар чинаган тавыш ишетелде. Ләкин Диләфрүз артына да әйләнеп карамыйча, урамның аргы ягына йөгереп чыкты. «Тиле кыз!» дип кычкырды шофер йодрык янап. Булар барысы да шул кадәр тиз булды. Гөлшәһидә аңына килә алмыйча калды. Аның йөрәге жу итеп куйганда, Диләфрүз күренми иде инде. Гөлшәһидә кич буе борчылып утырды. Әертән Диләфрүзне әрләмәкче булып авыз ачкан иде, кыз йөгереп китеп барды. Шуннан соң 2-3 көн үткәч тә Гөлшәһидәне партбюро утырышына чакырдылар. Ул анда курка-курка гына барды. Башына 1000 төрле шикле уй килде. Диләфрүз, Саматов, әнә Клавдия Сергеевна тәмәке тарта-тарта аңа ничек күз кырыйлары белән карый. Райком вәкиле дә бар икән. Әгәр бәйләнә башласалар, Гөлшәһидә акланып утырмаска, һөҗүм итәргә булды. Ләкин Гөлшәһидәне партбюрога бөтенләй башка бер йомыш белән чакырганнар булып чыкты. Больницадагы парт уку түгәрәгенә җитәкчелек итүен үтенделәр. Түгәрәк 22-нче съезд материалларын өйрәнә башлаган. Ләкин җитәкчесе начар эшләүе сәбәпле укуларның тәртибе юк икән. Гөлшәһидә уйга калды. Аның вакыт бюджеты хәзер санаулы иде. Кандидатлык минимумына хәзерләнәсе бар. Заводтагы эшне дә кемнәрдер көлә дип кенә ташлап булмый бит әле. Шулай да баш тартырга батырчылык итмәде. Партбюродан чыгып барган чагында Гөлшәһидәгә профессор очрады һәм ялкынлы фотометр турында сорады. Әйтмәгез инде, Әбүзәр Гиреевич, диде Гөлшәһидә кызарып. Ул ялкынлы фотометр беренче очрашуда ук минем канатларымны көйдерде. Алексей Лукич сметада каралмаган дип кырт кисте. Әйткән идем бит, дип көлемсерәде профессор. Былтырлары без аңардан өстәмә рәвештә бер аппарат сатып алдырткан идек. Шуннан соң финанс дисциплинасын бозган өчен аңа шелтә бирделәр. Хәзер аны бер нәрсәгә күндерү бик читен. Инструкция буенча гына бара ул. Ләкин сез дә алай тиз шигенмәгез. Өенә кайтып тамагын туйдырганнан соң Гөлшәһидә чемоданыннан блокнотларын, очрашуларда сөйләгән язуларын өстәленә чыгарып салды. Кәгазьләр арасында фотолар да бар иде. Менә ул Казан вокзалында вагон баскычында басып тора. Менә өлкә комитеты секретары белән төшкән рәсемнәре. Фотообъектив шактый күп кешене эләктергән. Гөлшәһидә аларның күбесен танымый да иде. Әнә үзе әйтмешли, тарихка кереп калган Вера Павловна. Партия җитәкчеләре һәм Татарстан делегатлары белән Кремльдә төшкән зур рәсемнәрне ул инде рамга куеп стенага элгән иде. Хәзер башын күтәрә төшеп, уйчан моңсу караш белән шуңа карап утырды. Нинди көннәр иде. Беренче дәрестә Гөлшәһидә үзенең съездда катнашучы буларак истәлекләрен, уй-хисләрен уртаклашырга булды. Акъярда бу турыда ул күп сөйләде. Халык та яратты кебек. Ләкин дәрес көне якынлаша башлагач, Гөлшәһидәнең күңелен курку басты. Мондагы коллективны ул яхшылап белми әле. Дәрескә килүчеләр булырмы? Күңел биреп тыңларлармы? Шәһәр кешеләрен кызыктырырлык итеп сөйләргә үзенең көче җитәрме? Беренче дәрестә үк тыңлаучыларның күңеле суынса, аннары аларны тартып та китерә алмассың. Гөлшәһидәнең өстәлендә кызыл зәңгәр карандашлар белән чуарланып беткән съезд бюллетеньнәре ята. Ул әле аларның берсен алып укый, әле нәрсәдер исенә төшереп, икенчесен, өченчесен актара. Аннары шуларны хәтеренә китереп идән буйлап йөренә. Ул кәгазьгә карап сөйләмәячәк, язганны укымаячак. Җыр ишетелә. Күрәсең, Хәтирә апа радионы куйган. Менә шушы җыр шикелле булсын иде синең сөйләгәннәрең. Менә шушы җыр кебек күңелләргә сеңсен иде синең сүзләрең. Менә шушы җыр шикелле. Беренче дәрес буласы көнне эшкә барганда,
Гөлшәһидә съезд ачылу көненә кияргә дип тектергән кара костюмын, ак кофтасын киде. Бу кием аңа аеруча килешә һәм шул ук вакытта аны гаҗәеп тотнаклы, әдәпле итеп тә күрсәтә иде. Эш сәгате бетүгә, лекцияләр залы халык белән шыгрым тулды. Түгәрәккә язылган 20 кеше урынына 100ләп кеше килгән. Санитаркалар, сестралар гына түгел, йөри алучы авырулар да килгәннәр. Шунда Гөлшәһидә Әбүзәр абзый белән Фазылҗан Яңгураның да арткы рәтләренең берсенә килеп утырганын күрде. Нишләп килгәннәр алар монда? Ни кирәк аларга? Дип шиксез гаҗәпләнде Гөлшәһидә. Ләкин нәрсәдер үзгәртергә соң иде инде. Гөлшәһидә өстәл янына килеп басты. Маңгаена бер бөртек чәче төшкән, йөзе азрак агарынган, күзләре тынычсыз. Сүзен ул каушый төшеп башлады. Ясалма пафостан, шалтыравык буш сүзләрдән бик сакланганга, гадиләрен тиз генә таба алмады. Икенче яктан, профессорлар алдында артык авылча күренүдән курыкты. Бигрәк тә Яңгурага ачуы килде. Тагын сәләхләргә авыз чайкарга азык булачак. 5-10 минуттан Гөлшәһидә үзен кулга алып өлгерде. Тавышы калтыраудан туктады, сүзләре дә табигый яңгырый башлады. Залда шылт иткән тавыш ишетелми, бер генә кеше дә торып китмәде. Съезд турында, яңа программа, коммунизм төзүчеләрнең мораль кодексы турында сөйләгәннән соң, Гөлшәһидә медицина проблемаларына, җәмәгатьчелек тәртибендә халыкка медицина хезмәте күрсәтү мәсьәләләренә күчте. Үзләренең заводта ничек эшләүләре турында әйтеп китте. Һәм сүзен бөтен больницаны коммунистик хезмәт коллективы итеп күрергә хыяллануы белән бетерде. Аның бу тәкъдименә бик озак кул чаптылар. Коридорга чыккач, сөйләшеп басып торган профессорлар янына килеп, Гөлшәһидә алар белән исәнләште дә, кызарып, «Нигә сез шул кадәр вакытыгызны әрәм иттегез? Мине дә нинди җайсыз хәлгә куйдыгыз?» диде. «Гафу итегез, Гөлшәһидә ханым. Минем тузан хәтле дә гаебем юк», дип елмайды Фазылҗан. «Менә Әбүзәр Гиреевич алып керде. Әмма вакытыбыз әрәмгә китте дип әйтмәс идек. Мин, мәсәлән, бик рәхәтләнеп тыңлап утырдым». Монысы инде хатын-кызга әйтелә торган комплимент, Фазылҗан Җангирович. Кайтырга бергә чыктылар. Әбүзәр абзый машина белән китте. Яңгура Гөлшәһидәне әзрәк озата барам дип калды. Гөлшәһидә бик уңайсызланды. Бигрәк тә Әбүзәр абзыйдан оялды. Ләкин ни хәл итә ала иде ул? «Мин чыннан да сезнең лекциягә очраклы туры килдем», диде Яңгура. Гөлшәһидә белән янәшә атлый-атлый. «Мине консультациягә дип чакырганнар иде. Әмма бу очракта мин бик шатмын. Югыйсә сезне күреп тә булмый бит? Театрга чакырсам бармыйсыз. Кирәкми, Фазылҗан Җангирович. Башка нәрсә турында сөйләгез. Мин сезне бер дуңгыз бик каты җәберсеткән дип ишеттем. Мин ул кабахәтнең муйнын борам әле». Гөлшәһидә агарынып Яңгурага карады. Тиз генә ни дип әйтергә дә белмәде. «Сез ул гайбәтчеләрдән 1000 мәртәбә өстен, Гөлшәһидә ханым. Башларына басып үтегез». Бу вакытта алар бакча буйлап баралар иде. Юлның ике ягына да кар өелгән. Бер урында балалар карбабай ясаганнар. Күз урынына күмер төрткәннәр. Гөлшәһидә көрсенеп куйды. Моны әйтүе ансат, ләкин мин берәүнең дә мине кызгануын теләмим. Мин үземне үзем яклый алам. Хушыгыз, Фазылҗан Җангирович. Миңа булайга. Ак чәчәкләр. Унынчы бүлек. Элек Яңгура белән очрашканнан соң Гөлшәһидә ниндидер вөҗдан газабы сизә торган иде. Хәзер инде бу газап югалды. Чыннан да, ни өчен газапланырга тиеш ул? Кинәт ул туктады. Гөлшәһидә тора торган өйнең капкасы төбендәге урындыкта башына кырпулы бүрек кигән яңа ай күк көмеш сакаллы Әхлетдин бабай утыра иде. Әхлетдин бабай, синме бу?
дип йөгереп килеп Гөлшәһидә аңа ике кулын сузды. Мин булмыйча, кем булсын, әй? Исән сау гынамы, наныем? Бик әйбәт әле, Әхлетдин бабай. Үзегез ничек торасыз? Акъярда ни хәлләр бар? Исән саулармы? Акъярда былай ярыйсы, диде бабай үпкәли төшеп. Син генә аны оныта башлагансың. Гөлшәһидә шунда ук картның тел төбен аңлап алды. Акъяр, Әхлетдин бабай, минем гомерлек акъярым инде ул. Аны бер кайчан да онытасым юк. Онытылырлык та түгел ул. Бер көнне Гарифулла абый, райком секретары, хәлемне белеп китте. Менә бүген син килеп сөендердең. Ничек килергә уйладың, Әхлетдин бабай? Яратуыбыз китерде инде, Гөлшәһидә, башка нәрсә түгел, диде бабай, һәм кәефе ачылып китеп, кеткелдәп көлеп алды. Әйдә, өйгә керик. Тамагың да ачкандыр. Биби Сара апа, Сәхип Җамал җиңги, Нәфисә апалар исән сау калдылармы? Гөрләшеп торабыз әле. Сиңа йөге белән сәлам. Рәхмәт. Алар ишек алдына керделәр. Сарай каршына машина белән утын китереп аударганнар иде. Безгәдер бу, диде Гөлшәһидә. Начар утын түгел, каенда нарат. Төнлә урламаслармы? Юк, тиешү юк. Иртәгә утын кисүчеләр чакырырмын. Әй, Әхлетдин бабаң бар чагында нинди утын кисүчеләр? Алар өйгә керделәр. Әхлетдин бабай кажанын салды да, чәй ишәргә утырганчы ук чоланнан капчыгын алып керде. Өстенә җиңсез бишмәт, аягына җылы агыйык баш, башына түбәтәй кигән бабай егетләрчә җәһәт кылана иде. Менә монысы иң өстәгесе, диде ул Гөлшәһидәгә күчтәнәчләр бирә-бирә. Сәхип Җамал киленнән булыр. Әманәт итеп тапшырды. Каклаган казда аныкы. Үз кулына гына бирә күр инде, диде. Борчак белән бодай уны үземнән булыр. Син бит умаш яратасың. Борчак уны умашка яхшы була. Тәпәндәге балны умартачы Хуҗа Вәли китереп бирде. Зинһар ди, гаеп итә күрмәсен, сәламәтлегемә сөенеп кенә җибәрәм ди. Озын мөбарәк хатыны Май Шәкәр дә, Кооператив Мутаһар да, Комбайн Митри Палыч та, Якуб хатыны Нурлыгаян да күчтәнәч китерәбез дигәннәр иде. Алмадым? Мин әйтәм, Гөлшәһидә аңа мохтаҗ түгел. Рәхмәтегезне, яхшы сүзегезне йөге белән булса да алып барам. Әй, ул рәхмәт сиңа, кызым. Мутаһар хәзер йөгереп йөри, үлем турында уйламый да. Озын мөбарәк әйтә, башымның шаулавы бетте ди. Май Шәкәре бавырының кайда икәнен оныткан. Әхлетдин бабай кеткелдәп көлеп алды. Аннары карт хәтере, тишек иләк, онытканчы әйтим дип, башка авылдашларының сәламәтлекләре, рәхмәтләре турында сөйләп китте һәм тагын капчыгыннан күчтәнәчләр чыгара башлады. Бу кадәр күчтәнәч, диде Гөлшәһидә куанып та, аптырап та. Мин бит кулымнан килгәнчә генә тырышкан идем. Аларның сәламәт булулары минем өчен иң зур сөенеч инде. Кайткач, һәр кайсына миннән аерым-аерым сәлам тапшыр. Моннан соң да һич авырмасыннар. Вәт, духтырның шул сүзен яратам, диде Әхлетдин бабай түбәтәен артка таба этеп. Сәламеңне дә җиткерермен, борчылма. Сагыналар сине, кызым, Акъярда сагыналар. Яңа духтырыбызда ару гына, тик синеке кебек җылы йөрәге, тәмле теле юк. Авыл кешесенә аның теле дә кирәк бит. Шәһәр авырулары тагын ничектер, белмим. Авылныкын сүз белән дә дәваларга кирәк. Гөлшәһидәнең шатлыгы эченә сыймады. Акъяр халкы үзен бу кадәр яратып калган дип уйламый иде ул. Киресенчә, киткән өчен бик каты рәнҗегәннәрдер дип йөри иде. Чәйләр эчеп, авыл хәлләрен бәйнә-бәйнә сөйләгәннән соң, Әхлетдин бабай Хәтирә апаның кухня якка чыгып китүен көтте дә, тавышын әкренәйтә төшеп: "Авыл халкы миңа тагын шуны да белеп кайтырга кушты, кызым. Гаеп эш түгел ул. Түбән очның кенәз Гайфи кызы Мәстүрә культурный семинарда булып кайткач сөйләгән. Имеш, Гөлшәһидә кияүгә чыга икән бер профессорга. Акъяр халкы туйы кайчанрак булыр, шуны белеп кайт, диделәр. Гөлшәһидәнең, дип әйтеп әйттеләр, бездән башка якыннары юк. Туйында йөзенә кызыллык килмәсен,
Безнең ак ярлылар ул мәсьәләдә, үзең беләсең, четерекле халык. Кыз бирсә дә, килен төшерсә дә, ятларга сер ачмый. Так что, бөтен авылыбыз белән булышырбыз, диделәр. Делегатыбызны ким-хур итмәбез, диделәр. Син миңа, кызым, ачуланма. Мин халык хезмәтчесе генә. Моңа каршы Гөлшәһидә ни дияргә дә белмәде. Көләсе дә, елыйсы да килде. Аннары көрсенеп, андый уем юк әле, Әхлетдин бабай, диде. Була күрсә, ак ярга хәбәр итми калмам. Эй, карт хәтере тишек иләк. Нәфисә апаңның хатын бирергә онытканмын бит. Мине командировкага җибәрүче ул булды да баса. Больниц өчен ниләрдер кирәк, барысын яздым дигән иде. Акчасы менә минем яулык почмагына бәйләгән. Гөлшәһидә язуны укып чыкты да, ярар, Әхлетдин бабай, табарга тырышырмын, диде. Тырыш инде, кызым, тырыш. Авырулар өчен бик кирәк дип әйтте Нәфисә. Әхлетдин бабай кухняга чыгып керде. Эй, карт хәтере тишек иләк. Түбән оч мәликәсен онытмагансыңдыр бит әле, Гөлшәһидә. Хат җибәрде үзеңә. Телдән дә бик гозерләп үтенде. Гөлшәһидә докторның дарулары бик килешә торган иде үземә. Яңа докторныкы нигәдер бердә килешми ди. Гөлшәһидә миңа үз даруын җибәрә күрсен инде. Яхшылыгын кабергәчә онытмам ди. Хатта да шушы ук сүзләр язылган иде. Хатны укыгач, Гөлшәһидә уйга калды. Ул түбән оч мәликәсен белә иде. Әллә ни җитди авыру юк иде шикелле. Ләкин аннан соң байтак вакыт үтте бит инде. Карамыйча гына дару бирергә. Аннары көлемсерәп куйды. Ярар, Әхлетдин бабай. Мәликә апаның да йомышын үтәрмен. Шулай итә күр инде, кызым. Изаланмасын кеше. Кояшның кадере байыгач, сәламәтлекнең кадере авыргач кына беленә. Башта сакланмыйбыз, аннары җылыйбыз. Иртән Гөлшәһидә эшкә киткәч күп тә үтмәде, Асия кайтып төште. Бүрек, чалбар кигән, аркасында капчык, кулында таяк. Йөзе җилдә каралган. Бездә кунак бар икән, дип ишектән керә-керүгә үк шатланып кычкырды ул. Исәнме, саумы, бабай? Шөкер генә, кызым. Үзең исән-имин йөреп кайттыңмы? Әниең борчыла башлаган иде инде монда. Яле, капчыгыңны салдырышыйм. Асия шишенеп юынып алгач, тагын өчәүләп чәй янына утырдылар. Кайларда булдың, кызым, ниләр күрдең? Дөнья гиздем, бабай. Булмаган җирем, күрмәгән нәрсәм калмады. Дип сузды бабай сакал өчен бетереп. Күп яшәгән ни белгән, күпне күргән шул белгән дип, борынгылар тикмәгә генә әйтмәгән инде. Соң дөньялар матурмы? Ис киткәч. Ушың әзрәк кычытмадымы? Ушым? Асия учларына карады. Юк, кычытмады, бабай. Миңа акча керәсе юк. Акча ул пүштәк. Әнә ишек алдына утын китереп аударганнар. Мин әйтәм, пычкының бер башыннан тотасыңмы әллә? Кунактан утын кистерү яхшы түгел бит, бабай. Син кунак булмасаң, мин кунак түгел, дип көлде бабай. Пычкыгыз бармы? Алар киенеп ишек алдына чыктылар. Шалбар, кыска сырма, бүрек кигән Асия үткен малайлар шәбер җәһәтлек белән утын сарайын ачып, аннан пычкы алып чыгып бабайга бирде. Бабай пычкыны кулына алып карады да сызгырып җибәрде. Гали кылычы икән бу пычкы. Моның белән утын түгел, бәрәңге дә кисеп булмый. Игәвегез юкмы? Ишек алдында бер көтү малай шайба суга иде. Эй, космонавтлар! Дип кычкырды Асия. Кайсыгызда игәү бар? Тиз генә алып килегез әле. Һәм үзе бер малайның кулыннан таягын суырып алып, шайба куарга кереште. Гол! Малайлар игәү китерделәр. Әхлетдин бабай кискә өстенә утырып, пычкы кайрарга тотынды. Уеннан йөзе алсуланган Асия да бераздан аның янына килеп чүкте. Әхлетдин бабай аңа карамыйча гына авыз эченнән көйле иде. Бабай, җырлый беләсең икән, диде Асия шатланып. Өйгә кергәч чынлап җырлыйбыз әле, яме? Яңа авыл киләрен. Өйдә тынкысыла минем кызым, диде карт хәйләкәр генә. Асия бер малайның колагына нидер пышылдады. Теге шунда ук атылып китеп барды да, бераздан гармун күтәреп чыкты. Әхлетдин бабай пычкыны кайрап бетереп югары күтәрде. Бер күзен кысып, тешләренең тигезлеген карый башлады. Аннары пычкысын тибрәтеп алды.
Асия кулындагы гармунга карап мут кына елмайды. Түлке башта давай ярышабыз. Кайсыбызның музыга әйбәтрәк чыгар. Уйна. Асия шундый көтелмәгән эшләрне бик ярата иде. Тәфтиләүне сыздырып җибәрде. Шәп уйный икән бу озын муенлы кыз. Әсәрләнүдән бабайның башы түбән иелде. Асия уйнап бетергәч, ул бармак буыны белән күз төпләрен сыпыргалап алды да башын чайкады. Мин оттырдым бугай. Шамамны белмичә такылдаганмын. Асия аңа гармунын сузды. Бабай баш тартты. Мин, кызым, мондый простой гармунны уйнамыйм. Булса миңа алтын теллеләре булсын. Һәм ул пычкының бер башын скрипка кебек ияк астына кыстырып, икенчесеннән шундый тибрәтеп җибәрде, гади пычкы сандугач кебек сайрый башламасынмы? Малайларның авызлары ачылды. Асияның ике күзе дүрт булды. Уйнап туйгач, җиңел кулдан үткен пычкы белән утынны бик тиз кисеп ташладылар. Малайлар ярырга һәм ташырга булыштылар. Гөлшәһидә эштән кайтуга, Әхлетдин бабай Асияны мактарга тотынды. Һәр яктан булдыра торган уңган кыз, диде. Җәйкене Гөлшәһидә белән икәүләшеп Акъярга кунакка килегез. Парлашып, колхозчыларга концерт бирербез. Шәй эчкәч, Гөлшәһидә үз бүлмәсенә кереп китте. Асия да аның артыннан иярде. Минем хатымны алдыңмы, Гөлшәһидә апа? Дип сорады ул шыпырт кына. Синең өчен бик шатландым, Асия. Илдардан тагын хат бар иде. Бик яхшы хат. Укырга телисеңме? Ишек шакыдылар. Хәтирә апа Гөлшәһидәгә кунак килгәнен әйтте. Кем булыр икән дип гаҗәпләнеп, Гөлшәһидә коридорга чыкты. Фазылҗан мәллә? Ләкин ишек төбендә бүреген кулына тоткан кыска буйлы, юантык гәүдәле, куе кара чәчле таныш булмаган бер егет басып тора иде. Борчуым өчен гафу үтенәм, диде ул башын иеп. Юматша Әхмәтшин дигән бер кеше булам мин. Исәнмесез? Фатиха әттәйнең сөйләве буенча, Гөлшәһидә Мансурның Юматша исемле дусты барлыгын белә иде. Мансурга бер хәл булган мәллә? Рөхсәт итегез, Гөлшәһидә ханым. Сезнең үзегез белән генә сөйләшәсе сүзем бар иде. Рәхим итегез, шишенегез. Юматша үз киемен салып Гөлшәһидә белән бергә алгы якка узды. Гөлшәһидә күрсәткән урындыкка утырды һәм бүлмә эченә күз дә йөртмичә сүз башлады. Илчегә үлем юк, диде ул елмаеп. Дөрес, миңа вәкаләт биргән кеше булмады. Шунлыктан мине самозванец дип әйтергә дә хакыгыз бар. Гөлшәһидә сагайды. Егетнең сүзне булай дорфа башлавы ошамады аңа. Ләкин сез борчылмагыз, мин юлбасар да, угры да түгел. Мин монда дустым өчен борчылып килдем. Әрнүне туктату илаһи эш диләр бит. Ул авыру? Әйе, ләкин больницага мохтаҗ түгел. Юматша Мансур турында сөйли башлады. Мансурның Диләфрүзгә өйләнергә йөрүен Гөлшәһидә азмы күпме белә иде инде. Дөрес, Мансурның Диләфрүзгә нинди максат белән өйләнергә теләве аның өчен яңалык булды. Инде Кабан күле якасында булган хәл, бигрәк тә Диләфрүзнең Мансурга биргән җавабы Гөлшәһидәне таң калдырды. Буларны сез кемнән белдегез? Диләфрүз сөйләдеме, Мансурмы? Монысы барыбер түгелме? Диде Юматша туры җавап бирмичә. Миннән нәрсә кирәк? Дип сорады Гөлшәһидә. Аның гомердә беренче күргән кешегә үзенең дулкынлануын күрсәтәсе килми иде. Монысына да туры җавап бирмәскә рөхсәт итегез. Башта ук әйтеп куйдым бит. Минем вәкаләтем юк, минем бурыч сезгә хакыйкатьне сөйләп бирү. Мемфис ташын кайда куллану, анысы инде тулысынча сезнең эш. Шуның белән минем миссиям тәмам, кайтырга рөхсәт итегез. Бик сәер илче булып чыктыгыз әле, диде Гөлшәһидә, аның белән саубуллашып. Акчәчәкләр. Унберенче бүлек. Якшәмбе көнне көндезге сәгать 12ләрдә
Таһировларга Юматша килде. «Мансур өйдәме?» – дип сорады ул ишек ачучы Фатихәттәйдән. Бу юантык, тәбәнәк егет бүген аеруча көләч иде. Калын иреннәре елмая, күзләрендә очкынлы шаян нур балкый. Кием салымында да зур үзгәреш. Шәл якалы, зәңгәрсу төстәге тез тиңентен кыска модный пальто, якасы белән бер иштән профессорский бүрек, аякта молнияле ботинка. «Син мут туйга чакырырга килмәгәнсеңдер бит?» – дип сорады Фатихәттәй аның болай купшылануын игътибарсыз калдырмыйча. «Бигрәк кияүләрчә җиббәргәнсең». «Май кап, Фатихәттәй, сүзләрең фәрештәләрнең амин дигән минутына туры килсен. Эшләр шуңа таба бара». Һәм Мансур бүлмәсе ягына кагып алды. «Өйдә юкмы әллә?» «Өйдә булмыйча, кайда булсын?» – диде Фатихәттәй, Мансурның өйдә утыруын яратмавын ап-ачык сиздереп. «Сөрсе бетә инде. Ичмасам, син шул аюны өненнән алып чыгар идең». «Шул изге ният белән килдем әле, Фатихәттәй». «Алайса өстеңне сал. Басса бакыр изәрдәй, типсә тимер өзәрдәй егет кешегә Сырхантай баш кебек өйдә ябылып утыру килешәмени? Яшьлек ике килми ич». Юматша шишенеп көзге алдына килде дә, күпереп торган куе кара чәчен тарый башлады. «О, асыл сүз әйттең, Фатихәттәй. Шундый акыл өйрәтүчем булса, мин үземне дөньяда иң бай кешегә санар идем». «Ярар, бик югары үрелмәле. Булган байлыгың башыңнан ашкан. Бездә кызлар юк, әйдә батыррак атла. Мансурга әйт, ул күпме генә китапка төртелеп утырмасын, барыбер без Әбүзәр белән укыган хәтле укымаска аңа». Юматша һаман көзге алдыннан китмәде. «Менә яңа күлмәк алдымда уңмадым, Фатихәттәй. Якасы муенны кыра, каһәр. Хатында шундый туры килсә, ә? Күп сайлагач, әлбиттә, шундый туры килә инде аның. Күлмәкне мут егет зорракны алалар аны. Югач, тагында утыра ул. Муеның якаңнан әче камыр кебек ташып чыгып тора. Тәмле тамак ахрысы син, Юматша». Юматша рәхәтләнеп көлеп җибәрде. «Бар андый гөнаһым, дөрес әйтәсең, Фатихәттәй, инәем. Кара әле, Юматша, килгән сайын сорарга онытам. Бер көнне Гөлшәһидәгә дә әйтә алмадым. Соң син үзең кем баласы? Мишәрме, типтәрме, башкортмы, удмуртмы, армы, татармы? Исемеңдә колак ишеткән исем түгел. Гөлшәһидә дә минем белән кызыксындымыни? Я Хода. Булай булгач шәрехләми булмас. Мине төрле камырдан әвәләгәннәр, Фатихәттәй җаным». Юматша Фатихәттәй алдына килеп, урындыкка атланып утырды. «Әбинең Коръәне кырыйларына безнең шәҗәрә язылган иде. Минем әти Әхмәт ша, аның әтисе минем бабай Мөхәммәд ша булган. Бабайның әтисе Бадам ша, бабасы Гатыр ша. Бабайның бабасының әтисе Батыр ша. Бабасы Мөбәрәк ша, бабайның бабасының әтисе Тимер ша, бабасы Хамат ша. Бабайның бабасының әтисе Дәүләт ша, бабасы Гадел ша. Шуннан да элеккеләрен хәтергә төшерә алмаганнар. Инде мин фәкыйрь дөньяга тугач, шага бүтән рәтле исем дә таба алмаганнар. Шуннан тотканнар да Юмарт ша дип исем кушканнар. Янәсе мин Юмарт кеше. Бәләкәй вакытта минем тел бераз калынрак булган ахрысы. Малайлар исемең ничек дип сораганда, мин Юмайтша, Юмалтша дип җавап бирә торган булганмын. Тора-бара артык авазлар төшеп калган да, мин төп түгәрәк Юматшага әверелгәнмен. Менә шулай килә минем ата-баба тарихы. Галстугымны күрмисең, Фатихәттәй? Яңа бит. Синең бу галстугың сукыр күзенә дә күренер. Нәкъ тутый кош койрыгы төсле. Әйдә, киреп утыр. Чәем кайнаган. Син әле бүген чәй дә эчмәгәнсеңдер, буйдак. Юматша Фатихәттәйне кычты да Мансур бүлмәсенә кирип китте. Фатихәттәй аның артыннан башын селкеп карап калды. Монда инде чибәр эзлисе калмаган. Кайсыдыр башыңны дөндергән инде егет. Ни сөйләгәнеңне белмичә авыз йырып утырасың, дип көлде Фатихәттәй. Мансур пижама кигән килеш китап укып утыра иде. Чәче тузгыган, йөзе таушалган. Эштә ак калфак, ак халат киеп, галстук тагып, чәчен әйбәт тарап бик пөхтә йөри торган солидный Мансур өйдә кеп-кечкенә малайга охшап калган иде. Студент та студент, бу да йолкыш студент. Сәлам дусларга!
диде Юматша кулын күтәреп. Борынгы римлылар әйтмешли, көн-төн эштән аерылма. Мансур урыныннан торды. Әллә иртүк байыгансың инде, диде ул Юматшаның кулын кысып. Фатихәттәй белән ярты сәгать нәрсә тыкылдадыгыз? Мин, Мансур дус, акыллы кешеләр белән гәпләшергә бик яратам. Фатихәттәйдә мәне бар. Юматша Мансур укыган китапны бер кулы белән актаргалап карады да читкә этәрде. 3-тә хоккей башлана. Минем 2 билет бар, әйдә киттек. Синең әле яңа стадионны күргәнең юктыр? Барасы килми, диде Мансур киерелеп. Менә укыйсы да бар. Башка көнне укырсың? Ял көне ял итәргә кирәк. Фатихәттәй 2 стакан чәй алып керде. Чыгар, Юматша балам, бу аюны, чыгар өненнән. Югыйсә дивана була. Ишеттеңме? Диде Юматша Мансурга. Фатихәттәйнең сүзе миңа приказ. Мансур теләр-теләмәс кенә риза булды. Ә урамга чыгып бераз баргач, бигрәк тә булакның стадион башына якынлашкач, ул җанланып китте. Тирә-ягына кызыксыныбрак каранырга тотынды. Малай чакта бу урамнан ул аз чапмады. Ә төньяктан кайткач, ничектер бу тирәләрдән бер дә узарга туры килмәде. Кичә үлгән булса, борынгы булак башының танымаслык үзгәрүен күрми каласы икән. Элекке кәкре-бөкре урамлы, вак агач йортлы ташаяк ярминкәсе урынында хәзер киң мәйдан җәелгән. Стадионның мәһәбәт капкалары, биек коймалары ни тора. Элекке терлек базары мокрый чатында ташпулатлар калкып чыккан. Иркенлек, киңлек, яктылык. Диде Мансур гаҗәпләнеп. Мин чыннан да Фатихәттәй әйтмешли сөрси башлаганмын. Күрше урамда ниләр булганын белми ятам. Стадионның мәһәбәтлеге, кулачы, аеруча панорамасы ошады Мансурга. Тау башындагы Кремльнең калын диварлары, очлы башнялары, таш пулатлары бу почмакка кабатланмас бер ямьле үзенчәлек өсти иде. Ләкин уен икесенә дә ошамады. Артык тупас уйнадылар. Шуның өстенә безнекеләр оттырдылар да. Ләкин шушындый күңелсезлекләргә дә карамастан, Мансур стадионга килүенә үкенмәде. Аның күңелендә сүнеп торган спортчы дәрте яңадан уяна башлады. Кайчандыр ул әйбәт кенә боксер иде бит. Кайчандыр. Кайчан үтте әле еллар? Мансур башын аска иеп атлый. Башкалар уенның барышы турында үзара бәхәсләшәләр, ачынуларын яшермичә әйтәләр. Ә Мансур буларны ишетми дә. Аның үз уйлары бетерелә. Тормыш уены катлаулырак шул. Анда кайчак очколарны да санап булмый. Кремль урамыннан Мансур белән Юматша Бауманга борылдылар. Кинәт Юматша көлеп җибәрде. Между прочим, кичә мин аның янында булдым. Кемдә? Диде Мансур аңламыйча. Юматша аны култыклап алды. Гөлшәһидәдә? Синең ничек саргаюыңны да сөйләдем. Ахмак, кем кушкан сиңа? Син акылдан язгансың, дип кычкырды Мансур. Син алай бик каты кычкырма әле, югыйсә исерек дип уйларлар. Беләсеңме ул миңа нәрсә диде? Бик сәер илче булдыгыз әле диде. Яңакламавы бик кызганыч. Икенче, сорамаган эшкә тыгылмаслык итеп акылга утыртасы иде сине. Ә каян беләсең? Бәлки, сораучылар булгандыр, дип каш сикертте Юматша. Монда серле йомгак. Беләсең килсә, мин кушканны үтәүче генә. Юматша дустына күз кырыйлары белән карап алды. Ни кадәр хәйлә, ни кадәр мутлык һәм ярату иде аның бу карашында. Алар троллейбус тукталышына якынлашып киләләр иде. Карасалар, Диләфрүз троллейбуска кереп бара. Юматша шунда ук Мансурны ташлап троллейбуска йөгерде. Ләкин нәкъ аның борын төбендә генә ишек ябылды. Юматша ишекне дөбердәтә, тәрәзәне шакый башлады. Ләкин аның шәбәләнүенә игътибар итүче булмады. Троллейбус китеп барды. Юматша берәр машинаны туктату нияте белән булса кирәк, урам уртасына йөгерде. Ләкин аягы таеп йыгылды. Аннары сикереп торды да янында туктаган машинага кереп утырды. Мансурга кул гына булгады. Мансур Юматша китеп барган машина артыннан карап торды. Ни булганын баштарак аңлый алмады. Аңлагач, калтыранып китте. Диләфрүз? Мансурны кире каккан Диләфрүз. Кабан буе, кыйып яуган яңгыр астында икәү яр буенда утырулары Диләфрүзнең
Минем сөясем һәм сөйләсем килә дип тибрәнгән иреннәре. Кинәт ул Юматшаның бүген ни өчен юләрләнүен төшенде. Димәк, Юматшаны Гөлшәһидәгә җибәрүче Фатихәттәй түгел, ә шушы кыз булып чыга. Җепшек кар ява башлады. Мансур гомердә йөрмәгән урамнар, тар тыкрыклар буенча китте. Кая бара, үзе дә белми. Күңелендә моңарчы сизелмәгән бер хис кайдандыр бик ерактан туып килә. Әллә айный, әллә нәрсәдәндер котыла, әллә нәрсәдер уяна. Әйтерсең, төн үтеп, таң сызыла, җиһан яктыра. Исәнме, Мансур? Шелтәле шаян хатын-кыз тавышына сискәнеп китеп, Мансур башын күтәрде. Аның каршында өстенә нәфис мех якалы яшел пальто, башына биек ак бүрек, аягына ак ботинка кигән көләч йөзле Илһамия басып тора иде. Яңаклары эссе мичтә кыздырылгандай, кояшта янып каралып беткән. Күрәсең, яңа гына кайдандыр көньяктан кайтып төшкән. Күрмәмешкә салынып, янымнан исәнләшмичә узып барасың бит, диде ул шул ук шелтәле шаян тавыш белән. Бу кадәр дә эреләнерсең дип уйламаган идем. Безобразие, дип елмайды ул мөлаем гына. Ак капрон перчаткалы кулын сырты белән өскә каратып Мансурга сузды. Гадәттә, хатын-кыз үптерер өчен кулын шулай суза. Ләкин Мансур бу нечкәлекне әллә белми, әллә үбәргә теләми иде. Ул Илһамияның кулын әллә ничек бик җайсыз итеп авырттырып кысты. Гафу итегез, уйга чумып бара идем. Егет башын түбән идерерлек ул хәтле нинди уйлар ул? Илһамияның тавышындагы шелтәле шаянлык җиңелчә үпкәләү һәм назлану белән алмашынды. Дөнья мәшәкатьләре, диде Мансур, кыз тавышының төрлечә үзгәрүенә аз гына да игътибар итмичә. Да! Илһамия аңа күз кырыйлары белән көлеп карады. Ә мин әле кичә генә Гаградан кайтып төштем. Казаныбызны сагынып беттем. Бу вакытта нинди курорт? Дип сорады Мансур, яңадан аның ясалма кылануына һичбер әһәмият бирмичә. Ах, Мансур, балалар сорауы бирмәле ичмасам ачуны китереп. Яши белгән кешеләр өчен ел тәүлеге буе курорт. Кышны бөтенләй күрмәскә дә мөмкин. Бер путевкалары бетмәгән, икенчеләре кесәләрендә, өченчеләренә заказ биреп куйганнар. Ой, ник без тротуар уртасында халыкка комачаулап басып торабыз? Әйдә бакчага кереп утырыйк. Мансур, вакытым тар, диде. Ой, вечно занятый человек. Илһамия аны кыю гына култыклап алды. Ул һаман курортны, дөньяда яши белгән җыр кешеләрне мактады, уфтанды, көрсенде. Мансур моңа берничек тә кушылмагач, сүздән туктарга мәҗбүр булды. Алар урындыкка утырдылар. Җепшек кар агачларга кунып, шау чәчәктә сыман иткән. Сезнекеләр исән саулармы? Мин кирип хәлләрен белеп чыгыйммы дип тора идем әле. Шул җенле Фатихәттәегезне яратмыйм. Мине сагынучы да булмагандыр әле, дип Илһамия яңадан үзенең шаян тонына күчмәкче булды. Юк, нигә алай дисез? Диде Мансур көлемсерәп. Фатихәттәй телефоннан борчучы бетте дип гел сөйләп тора. Гөрбиян син, Мансур, невозможный. Әйт әле, ни өчен мине яратмый башладың? Илһамия күзләрен уйнатып, менә мин сине чыбык белән дигән шикелле итеп карады. Белмим, диде Мансур кырыгына. Ә мин беләм. Безне буздылар, диде Илһамия тиз генә. Мансур ирен пычмагы белән генә көлемсерәп куйды. Бу нәрсә? Ахыр заманмы? Син көлмә, диде Илһамия үпкәләп. Барысы да шул гордячка эше. Бер юлы ике көймәнең койрыгын тотмакчы була ул. Илһамия инде зәһәр тавыш белән сөйләп китте. Юк, тотмый торсын әле. Делегат булгач, бигрәк борынын күтәргән диләр. Казанга ничек тиз күчеп килде. Начальствога ярар өчен җәмәгать тәртибендә эшләгән булып кылана. Подумаешь, общественный деятель. Жизнине дә адәм мәсхәрәсе итеп бетерде. Гел шуның белән саташа. Сине дә кешелектән чыгарган. Мансур бик җитди итеп башын чайкады. Жизнегез турында берни әйтә алмыйм. Әмма миңа аның бер начарлыгы да тигәне юк. Просто син кире беткән кеше, Мансур. Я син чыннан да сукыр, берни күрмисең. Я шыр тиле. Мин аның жизнигә язган запискаларын укымаган булсам, ни булыр иде? Туй булыр иде, дип кычкырды Илһамия. Бәлки булгандыр да.
Жизни аны машинасына гына утыртып йөртә. Мансур шактый озак эндәшмәде. Ул һаман кулына карап утырды. Миңа ышанмасаң, ушыңны багучыга күрсәт, ул әйтеп бирер. Базарда чигән хатыннары көтүләре белән йөриләр, диде кыз үртәп. Бераз ялгыштыгыз, Илһамия. Багучыга барырга уем юк. Менә сезнең яңагыгызга суксам, яңак сөягегез ватылмасмы дип торам әле. Нәрсә? Илһамия кырт чаккан шикелле сикереп торды. Ә Мансур исә күз карашын төзелештәге челтәрле кран башына юнәлдергән. Янында шәбәләнүче Илһамияның барлыгын гүя белмиде. Ике кулын урындык артына җәеп салган, бүрегә артка шуган, чәче киң маңгаена чуалып төшкән. Йөзе җитди дә, кырыста. Илһамия китеп баргач, Мансур кабан буена төште. Су өсте боз белән капланган. Кай тирәдәрәк икән Диләфрүз белән утырган урыннары. Әнә еракта бер ялгыз агач күренә. Шунда микән? Юк, бу ул агач түгелдер. Бу бит якын кабан гына. Алар ерак кабан ярында утырганнар иде. Кызык әйләнә бу дөнья тәгәрмәче. Ул чакта Мансурның үзен кудылар. Ә хәзер ул үзе бүтәнне куды. Түгәрәкләр гүя кемнеңдер явыз нияте белән кабатланып торалар. Өйгә Мансур караңгы төшә башлагач кына кайтты. Залдан Гөлчәчәк йөгереп чыгып әтисенең муенына сарылды. Көнөзен җыелган яңалыкларын сөйләргә тотынды. Алар әбисе белән базарга барганнар. Дәвәнисенең башы авырткан, бер курчагын машина таптаган, кулы сынган, хирург аңа операция ясаган. Дәвәтисе белән Дәвәнисе дядя Мишаларга кунакка киткән. Мансур кызын ике битеннән үпте. Әтием, син бүген чәнечкеле, диде Гөлчәчәк аның кулыннан төшәргә ашыгып. Мансур юынып өстәл янына утырды. Фатихәттәй эндәшми генә өстәлгә ит, токмач, кесәл китереп куйды. Аннары үзе дә ике кулын күкрәгенә кушырып, бер кырыйга килеп утырды. Кайда булдыгыз? Гөлшәһидәне күрмәдеңме? Ник безгә бердә килми башлады? Дип астан гына карап сорады ул. Мансур аның тавышындагы үпкәне сизде һәм аңа охшата төшеп, "Вакыты тыгыздыр, туйга әзерләнә диләр", диде. "Ниткән туй ул?" дип гаҗәпләнеп сорады Фатихәттәй. "Кемгә чыга?" Фазылҗанга ди. "Син шуны сөйләп торган буласыңмы, Тилекәй?" диде Фатихәттәй кискен генә. "Авызыңда бер юньле сүзең юк. Ул тышкан бәбәккә тия ди Гөлшәһидә." Сөйләшергә дип телен бик чарлап торган Фатихәттәйгә бүтән бер ни әйтмичә, Мансур залга чыкты да, рояль янына утырып, ниндидер бер ярсу белән уйнап җибәрде. Ул уйнаган көйнең авазлары кемнедер эзлиләр, сагыналар, юксыналар, кемгәдер омтылалар. Аннары диңгез дулкыннары да ярсып ярга бәреләләр дә, меңгә чәчрәп кире чигенәләр. Яңадан моңлы, буйык авазлар яңгырый, гүя чәчәкләр, яфраклар коела, гүя чишмә агышын туктата. Аннары яңадан тынычсызлану башлана. Авазлар тагын кемнедер эзләргә керешәләр. Кем артыннандыр чабалар, кайларгадыр ыргылалар, көрәшәләр, бәрелешәләр, йыгылып төшәләр. Яшен яшни, күк күкри кояш бата да ай калка. Күзгә яшь килә. Бугаз кысыла. Аннары буйсынырга теләмәү, язмышка риза булмау авазлары яңгырап калкып чыга. Яңадан көчле, дәртле, өметле авазлар яңгырарга тотына. Гөлшәһидә хәзер барысын да белә. Гөлшәһидә туйга әзерләнә. Музыкаль авазлар арасыннан шушы сүзләр яңгырагандай була. Мансур клавишаларга 10 бармагы белән тагын да ярсыбрак бәрә башлый. Ул күзләрен йомган, гәүдәсе чак кына чайкала. Телефон шалтырады. Мансур аңа игътибар итмичә уйный бирде. Трубканы Фатихәттәй алды. Өйдә? Кем сорый? Больницадан? Хәзер чакырам. Мансур уенын бүлеп телефон янына килде. Тыңлыйм. Нәрсә? Нәрсә? Юкны сөйләмәгез. Кем шаярта? Я, кайчан булган? Хәзер үк операционныйны әзерләгез. Наталья Владимировнаны чакыртыгыз. Врачлардан кем бар анда? Татьяна Степановна? Хәзер барып җитәм. Ул трубканы куйды да пальтосына үрелде. Аптырап басып торган Фатихәттәйгә "Юматшаны машина таптаган", диде дә йөгереп чыгып китте. Фатихәттәй лап итеп урындыкка утырып калды.
Урамда Мансур беренче очраган машинаны туктатып больницага очты. Пальто төймәләре ычкынган, бүреген кулына тоткан хәлдә вестибюльгә атылып килеп керде. «Халат, тиз генә!» – дип кычкырды. Аңа каршы төсе кәгазь кебек агарган Диләфрүз атлады. «Мансур абый!» «Беләм, Диләфрүз!» Һәм Мансур бүтән бер сүз әйтмичә, халат чабуларын җилфердәтеп, өскә операционныйга йөгереп менеп китте. Юматшаны операция өстәленә салганнар иде инде. Аңын югалткан, битләре, иреннәре мәрмәр кебек ак, маңгаенда салкын тир бөртекләре, сулышы беленер-беленмәс кенә. Дежур врач Татьяна Степановна, башы бәрелгән, маңгае ярылган, сул аягы тездән түбән сынган, күкрәге бәрелгән, диде резин перчаткаларын киеп өстәл янына килгән Мансурга. Наталья Владимировна Мансурга сүзсез генә беренче скальпельне сузды. Күп уйлап торырга вакыт юк иде. Операция барышында тагын Юматшаның ике кабыргасы сынганлыгы, үпкә ярысы йыртылып, үпкәсенә кан савылуы беленде. Диләфрүз диван почмагына сыенып елап утыра иде. 3 сәгать була инде. Ниһаять Мансур күренде. Диләфрүз торып аңа каршы йөгерде. Аның зур кара күзләрендә курку гына иде. Мансур аны ике беләгеннән тотты. Диләфрүз, сабыр булыгыз. Алдый алмыйм. Аның хәле бик авыр. Мансур чайкалып киткән Диләфрүзне җитәкләп алып диванга утыртты. Кыз нидер әйтергә тели, ләкин яңак сөяге каткан, берни әйтә алмый. Иреннәре генә селкенә. Мансур аңа су эчерде. Ничек булды соң бу дип сорады. Үзем дә белми калдым, Мансур абый. Вузовец киносыннан чыгып килә идек. Бутлеров урамына таба бурыла башлаганда, таудан бер бала чанасы белән шуып төшә. Икенче яктан йөк машинасы. Юматша ике арага ташланды. Малай бер якка очты. Юматша икенче якка. Мансур абый, бәгърем, мин аны күрергә телим. Бу мөмкин түгел, Диләфрүз. Диләфрүз аңа зур күзләре белән инәлеп карап торды. Кайчандыр сез мине кызганган идегез. Ул чакта мин рәнҗегән идем. Хәзер мине зинһар кызганыгыз, Мансур абый. Мансур санитаркага борылды. Халат. Ул Диләфрүзне култыклап алды һәм алар өскә менеп киттеләр. Башы ак марле белән уралган Юматша хушсыз иде. Күзләре йомык, иреннәре кара көйгән. Яңак калкымнары күз төбе күгәреп чыккан. Сул аягы гипска салынган. Моннан нибары берничә сәгать элек кенә көләч йөзле Юматша хәзер танырлык та түгел иде. Мансур Диләфрүз елый башлар, хуштан язар дип курыкты. Ләкин Диләфрүз искиткеч сабырлык күрсәтте. Ул үксемәде, кычкырмады, әкрен генә атлап Юматша караваты янына килде дә, иелеп аның ирененнән сак кына үбеп алды. Һәм тирән кайгы белән тагын бераз карап торгач, сүзсез генә кире борылды. Мин аның янында калыр идем, диде ул коридорга чыккач. Бүген ярамый, Диләфрүз. Бүген мин үзем аның янында кунам. Сез кайтыгыз. Хәзер машина чакыртам. Инде киенеп саубуллашкан чагында Диләфрүз кинәт елап җибәрде. Нигә мин булай бәхетсез, Мансур абый? Мансур юата белми иде. Сабыр, Дилә акылым, сабыр, дип кабатлады. Диләфрүз аның кулыннан кысып тотты. Мансур абый, җаным, үтенәм. Барысы хакына, Дилбәр апам хакына, аның балалары хакына, минем мәхәббәтем хакына, зинһар, Юматшаны коткарыгыз. Ак чәчәкләр. Уникенче бүлек. Диләфрүз көн сайын, әле караңгылы яктылы чакта ук хирургия клиникасы каршына килеп чыга. Кайчак ул
Башын күтәреп, югары каттагы тәрәзәләрнең берсенә карап тора. Кайчак подъездга кереп 2-3 минут кемнәр беләндер сөйләшеп чыга да, яңадан элекке урынына килеп басып, тагын берничә минут югарыга карап тора. Аннары башын игән килеш әкрен генә китеп бара. Икенче көнне салкынга, җилгә, буранга карамыйча, нәкъ шул бер вакытта, нәкъ шул бер урынга яңадан килеп баса. Яңадан югары каттагы тәрәзәгә карап тора башлый. Йөзе кайгылы, сабыр. Ләкин бу сабыр кайгы аңа бик авырга килә ахрысы. Чөнки ул көннән-көн ябыга бара. Йөзендә зур кара күзләре генә утырып калган. Диләфрүз әлбәттә телефоннан да Юматшаның хәлен сораша алыр, һәм сораша да иде. Ләкин аның үзенә дә аңлашылмаган борчулы бер көч һәр иртәне аны сөйгәне яткан палата тәрәзәсе каршысына алып килә. Гүя шунда килмәсә, әллә нәрсәләр булыр шикелле. Гүя шунда килеп карамаса, җанына тынычлык тапмыйча көне буе үкенеп йөрер. Юматшасы каршында ниндидер җинаять эшләр төсле. Шуннан ул туп-туры эшкә китә. Аңа шәһәрнең икенче башына кадәр диярлек җәяү барырга туры килә. Чөнки иртәнге сәгатьләрдә трамвайына да, троллейбусына да, автобусына да утырыр хәле юк. Әмма Диләфрүз моңа аз гына да кыенсынмый. Тик Юматшасы гына терелсен. Ә Юматшаның хәле көннән-көн начарлана бара. Бик хәтәр рәвештә мие шешә башлаган. Әгәр шеш яшәү үзәкләренә кадәр барып җитсә, авыруны инде берни дә коткара алмаячак. Клиникада консилиум артыннан консилиум җыелды. Авыруны даими күзәтеп тору өчен хирурглардан, терапевтлардан, травматологлардан махсус группалар төзелде. Терапия группасына җитәкчелек итүне Мансур Дэватисеннән үтенде. Әбүзәр абзый моңа каршы килмәде. Үзе барып чыга алмаган көннәрдә авыруның хәлен Мансурдан сораштырып торды. Бүген Мансур эштән аеруча борчылып кайтты. Ми шеше куркыныч рәвештә үсә, диде ул башын ике кулы белән кысып. Температурасы һаман югары. Сулышы авыр. Иртән 10 туларга 7 минут дигәндә профессор клиника ишеген ачып керде. Аны Самуил Абрамович, Фазылҗан Яңгура һәм Мансур өчәүләп каршы алдылар. Яңгура аеруча ачык йөз күрсәтте. Ул Әбүзәр абзыйны култыклап, кәефләрен, сәламәтлеген, Мәдинә ханымның саулыгын сораша-сораша кабинетына алып керде. Башка галимнәр җыелганнар иде инде. Үзара күрешкәннән соң барысы да Юматша янына киттеләр. Яңгура яңадан Әбүзәр абзыйны култыклап алды. Әбүзәр абзый төчелекне, үзенә кирәгеннән артык игътибар күрсәтүне яратмаганга, Яңгураның кулыннан ычкынырга омтылып карады. Ләкин Фазылҗан нык култыклаган иде. Безнең баскычлар текәрәк шул, диде ул елмаеп. Авыру күзләрен йомып хушсыз ята иде. Белгечләр аның караватын сырып алдылар. Әбүзәр абзый кулын тотып, авыруның тамыр тибешен тикшерде. Анализлар, рентген снимоклары кулдан кулга күчте. Бүген алар яңа куркыныч учагын ачтылар. Үпкә ялкынсына башлаган. Ләкин иң куркынычы һаман да элеккечә ми шешүенең үсүе иде. Аны ашыгыч рәвештә туктатмаганда хәлакәт котылгысыз. Белгечләр үзара киңәшкәч, авыруның тәненә сидекчә кертүне кирәк таптылар. Ләкин сидекчә күплектән осложнение килеп чыгуы мөмкин, дип кисәтеп куйды Әбүзәр абзый. Бөерләр эшләп өлгерә алмас. Уремиядан саклану чараларына аеруча игътибар кирәк. Профессорның әйткәне дөрес булып чыкты. Ми шеше тукталса да, уремиягә каршы чаралар күрүгә дә карамастан, беркадәр вакыттан соң Юматшаның канындагы азот калдыгы куркыныч рәвештә үсә башлады. Мансур әле Дэватисе, әле Габделкәрим Чалдаев белән гел киңәшеп торды. Чалдаев тәкъдиме белән ясалган новокаин блокадасыннан соң авыруның бөерләре яхшырак эшли башлады. Агулану куркынычы бетерелде. Ләкин авыруның хәле әле һаман да куркыныч иде. Сулыш алулары авырайганнан авырая. Йөрәге көннән-көн зәгыйфрәк тибә. Сестралар кислород мендәрләре белән аның яныннан китмиләр. Йөрәк даруларының иң көчлеләре бирелә. Егет бик кызганыч, диде Яңгура чираттагы бер консилиумнан чыкканда Әбүзәр абзыйны култыклап алып. Сәләтле генә хирург үсеп килә иде. Әбүзәр абзый бу сүзләргә игътибар итмәде.
Ул сулыш параличы була күрмәгә иде, борчыла иде. Бу хакта ул шунда ук Яңгурага да, Мансурга да әйтте. Ясалма сулыш аппаратыгыз төзекме? Бәлки, ясалма сулыш кулланырга туры килер. Бираздан Мансур чыгып киткәч, Яңгура профессор янына диванга күчеп утырды. Әлбәттә, диде ул өзелгән сүзен дәвам итеп. Баланы үлемнән коткарып калу бик зур гуманлык. Ләкин ул баладан кем чыгар бит әле? Ә без күпме көч түгеп үстерелгән яшь белгечне югалттык. Андый чакта Фазылҗан үлчәп торып булмый инде, диде профессор уйчан гына. Андый очракта уйлап эшләгән эшкә караганда, йөрәк кушканча эшләгән яхшырак. Юматша үз бурычын үтәгән. Калганы инде безнең өскә төшә. Бәхәсләшмим, диде Яңгура, ике кулын бер юлы югары күтәреп. Сезнең белән бәхәсләшү оттыру дигән сүз. Әбүзәр абзый кашларын җыерды. Мин әүлия түгел, минем дә ялгышуым мөмкин. Телефон шалтырады. Яңгура трубканы барып алды да сөйләшмичә генә кире куйды. Профессор Таһиров урыныннан торды. Ашыгуын, бүген әле заводка приемга барасы барлыгын әйтте. Кичексәң, Гөлшәһидә бик коры тота дип, мыек астыннан көлемсерәп тә куйды. Сез моны, Әбүзәр Гиреевич, шулай җитди эш итеп карыйсызмыни? Дип сорады Яңгура сак кына. Бүтәнчә мөмкинме? Дип Таһиров сорауга сорау бирде. Ничек дип әйтергә инде? Яңгура кирәкле сүзләрне таба алмыйча уйлана-уйлана, суза-суза гына сөйләде. Җәмәгать тәртибендә, әлбәттә, яңа, ләкин ничек уйлыйсыз? Бу юл белән без медицинаны бик вакландырмыйбызмы? Кайдан килгән мондый шик? Дип сорады профессор җитди кыяфәт белән. Кайдан дип, менә безнең ишек алдында еш кына субботниклар булып тора. Дип Яңгура бер кадәр урап алып китте. Чыкканы чыга, чыкмаганы юк. Беркем дә үзен мәҗбүри санамый. Чөнки чыктыңмы, чыкмадыңмы, барыбер рәхмәт әйтүче юк. Әбүзәр абзый башын кагып куйды. Әлеге җәмәгать тәртибендәге поликлиникаларны да субботник дисез инде. Төптән карасак, әйе, төптән карасак, охшашлык бар. Ләкин барысының да чыкканын көтеп, кул кушырып ятабызмы? Сөз юк. Ул җәмәгать тәртибендәге поликлиникаларның эш формасы да, оештыру ягы да әлегә камил түгел. Ихтимал, бүтән якларында ныклап уйларга, карарга кирәктер. Чөнки сүз ишек алдын чистарту турында гына бармый. Бәлки, үз-үзләрен һәм вакытларын кызганмый эшләүче энтузиаст врачларга ниндидер поощрение да кирәктер. Әйтик, пенсия мәсьәләсендә, санаторийларга путевка яки торак мәсьәләсендә, яки тагын бүтән мәсьәләләрдә. Булар минем үз фикерләрем генә, тиешенчә уйланылмаган әле. Ләкин шунысы ачык. Врач хезмәтен олыларга һәм ихтирам итәргә кирәк. Чөнки ул героик хезмәт, җәмгыять өчен кирәк хезмәт. Шуның белән бергә без Хуҗа Насретдиннар да түгел. Хуҗа гына йөзәргә өйрәнмичә торып суга кермәскә ант иткән. Бата шума булса да йөзәргә өйрәнергә кирәк. Йөзәргә. Монысы иң мөһиме. Да, дип сузды Яңгура. Кеше дигәнең мода ярата шул. Хәтта хөрмәтле картлар да бу ширдән котыла алмый икән. Мин сезне төшенеп җиткермәдем, Фазылҗан. Төшенеп торасы да юк, Әбүзәр Гиреевич. Вак мәсьәлә тирәсендә йөзәбез. Гызыгы яратабыз. Ә зур медицина теория турында чынлап торып кайгырткан юк. Амбруаз Парайлар заманы мәңге кайтмаска узган лабаса. Яшьләрдән үрнәк алу безгә файдалырак булмас микән дим. Әнә Мәскәүнең кайбер яшь язучылары үзләренә күрә кыю-кыю гына фикерләр әйткәлиләр бит. Фикерләре бөтен дөньяга резонанс ясый. Профессор бер сүз кыстырып утка май өстәмәсме дип, Яңгура әз генә пауза ясап алды. Ләкин профессор эндәшмәде. Яңгура бераз сүрелеп, сүзен дәвам итәргә мәҗбүр булды. Ләкин яшьләр үзләре генә әллә ни кыра алмый.
Беренче суыклардан соң ук аларның борыннары салынып, кикрикләре шиңеп төшә. Менә өлкәннәр дә тотынса, мәсәлән, менә сез, Әбүзәр Гиреевич, атмосфераны яңартуда үзегезнең абруегыз, исемегез, дәрәҗәгез белән бик күп ярдәм итә алыр идегез. Ниһаять, профессор башын чайкап, кычкырып көлеп җибәрде. Мине калдырып торыйк әле, Фазылҗан. Мин пәйгамбәрлеккә ярый торган бәндә түгел. Сез ат азгыны тайга иярә дигән мәкальне оныткансыз ахрысы. Яңгура уңайсызланып, мин үпкәләрсез дип уйламаган идем, Әбүзәр Гиреевич, диде. Мин кындырлы кодача түгел. Нигә үпкәлим ди. Тышта кар ява, җил сызгыра иде, ә кабинетта җылы, тын. Урамга һич чыгасы килми. Гел шунда гына утырыр идең. Ләкин кайтырга кирәк. Яңгура ике кулын халат кесәсенә тыгып уйланып йөреп алды. Таһиров Яңгураның иң авырткан сөяленә басты. Аның кылач җәеп күтәргән зур проблемаларына җавап итеп, Яңгураны малайлыкта гаепләде лабаса. Юк, Әбүзәр Гиреевич, чыннан да, дип, Яңгура тагын бик кыенлык белән генә сүз эзли башлады. Вак елгаларга гына гөрләү килешә. Гөрләмәсләр иде, сулары сай, төпләрендәге вак ташлар күренеп тора. Чын. Андыйларга исемнәрен матбугатта күрү әллә ни. Сез бит буларга мохтаҗ кеше түгел. Юк, кадерле Әбүзәр Гиреевич, ичмасам үзара булганда тормышка бер ачык иттереп карыйк әле. Барып чыкмый торган эш икәнен алдан ук күреп торгач, кешеләрне һәм үз-үзебезне алдауда ни мәгънә? Сез исеме дөнья күләм билгеле галим. Кайда булса берәр медпунктта 5-6 авыруны кабул итеп, коммунизмга нинди зур өлеш кертә аласыз? Ә партия белгечләрдән коммунизмга зур өлеш кертүне таләп итә. Сезнең, Әбүзәр Гиреевич, үз мәйданыгыз бар. Шул мәйданда рәхим итеп, кылачыгызны булдыра алган хәтле җәйегез. Бүтән медицина дөньясы сезгә рәхмәт укыр. Партия да рәхмәт әйтер, халык та. Профессор ике кулын җәеп җибәрде. Бигайбә, Фазылҗан. Ул ишеккә таба юнәлде һәм инде ишек тоткасына кулын салган килеш өстәде. Әйттем бит, мин пәйгамбәрлеккә ярый торган бәндә түгел. Ак чәчәкләр. Унөченче бүлек. Шушы көннәрдә Әбүзәр абзыйларга хәл белергә дип Зиннуров кирип чыкты. Шәйләр эчеп, табын янында озак кына сөйләшеп утырганнан соң, Әбүзәр абзый Фатихат тәйнең бер мәзәк хикәясеннән күзләрен йомып, кулын күкрәгенә куеп рәхәтләнеп көлеп алды да: "Буй белән су үлчәмиләр дип Фатихат тәй дөрес әйтә бит", диде. Ә бездә буй белән су үлчәргә маташучылар юк түгел. Ә кайберәүләр киресенчә, үзләре кимсетеп, без кичкенә кешеләр дигән булып йөриләр. Гоголь, Чехов заманындагы кичкенә кешеләр юк инде хәзер. Безнең бүгенге иң рядовой кешебез дә дөньяны аңлау дәрәҗәсе ягыннан үткәннең иң алдынгы кешесенә тора. Кайчак сезнең агайыны Хәйдәр кеше күңеле караңгы дип язарга ярата. Минемчә, бу риваят бик борынгы. Кайчандыр исемсез шагыйрь кеше күңелен аңлый алмыйча гаҗиз булып шулай дип әйткән. Шуннан соң гасырлар үткән, халык революция ясаган, коммунизм төзү эшенә керешкән, ә безнең шагыйрьләр әле булса иске эпитетлардан арына алмыйлар. Хәлбуки кеше күңеле хезмәттә, көрәштә, бигрәк тә бөек идеаллар көрәшендә һаман яктыра, нурлана бара. Сезне кеше рухының инженерлары дип атаганнар икән, иң элек кешенең менә шушы яхшы сыйфатларын халыкка күбрәк күрсәтегез. Үрнәк алсын ул. Менә бер мисал.
дип, Әбүзәр абзый Габделкәрим Чалдаев турында сөйли башлады да, хикәясен ярты сүздә бүлеп, «Мин абайламыйча кеше бакчасына керә башлаганмын», дип көлемсерәп, Зиннуровка Чалдаев белән якыннанрак танышырга тәкъдим итте. «Гаҗәп кеше, мин сезгә әйтим». Әбүзәр абзый Чалдаевны бүген тикмәгә генә исенә төшермәде, әлбәттә. Кичә завод поликлиникасында очрашкач, Чалдаев «Яңгура хәзер миңа кулда бирми, кәрлә, фәлән төгән дип кенә җибәрә» дип сөйләде. Ул моңа әллә ни хурланмады да, җәберсенмәде дә кебек. Әмма гаделлек мәсьәләсендә шактый четерекле кеше булган Әбүзәр абзый моны колак кырыеннан шудырып кына калмады. Туры кеше буларак, үзенең кемне күбрәк яратуын да яшермәде. Врачлар турындагы әсәренә материал җыеп йөрүче Зиннуровка исә бу бер табыш булды. Ул, вакытны сузмыйча, Чалдаевның бөтен тормышын өйрәнә башлады. Бергә эшләүче врачлар һәм сестралар Чалдаевка авырулардан бик күп хатлар килүен сөйләделәр. Табигый, ул кешелек документларын Зиннуровның үз күзе белән укыйсы, андагы йөрәк җылысында, йөрәк салкынын да үзе тоеп карыйсы килде. «Ярар, табалсам китерермен», диде Чалдаев Зиннуровның үтенечен тыңлаганнан соң. Икенче көнне ул эшкә ничектер бик уйчан килде. Йөзе дә агарган иде шикелле, күзләре дә кызарган кебек. Кичә Зиннуровка хатлар караштырган чакта, хатлар меңләп иде. Аның бөтен гомере күз алдыннан үтте. Ул үзенең врачлык гомерендә 10 меңнән артык операция ясады. Бу төндә шул авыруларның бик күбесе аның утыртма лампа яктырткан кечкенә өстәле тирәсенә җыелдылар. Хәтере яхшы булганлыктан, ул күбесенең килеш-килбәтләрен хәтерли иде. Иң өстә яткан конвертларның берсен алды. «Кадерле Габделкәрим абый, бу хатны сезгә Әгерҗедән Шәрифә исемле бер хатын яза. Мин ашказан авыртып җәфаланам. Докторлар әллә нинди генә гастрит диләр. Әгерҗе хирурга операциягә ятырга куша. Безнең яклар сезне бик яхшы хәтерлиләр. Күршебездә генә сез операция ясап терелткән бер кеше дә яши. Сезне гел мактый. Кадерле Габделкәрим абый, зинһар, мине үз больницагызга алдырып операция ясый күрегез инде». Ахырда Чалдаев үз кулы белән кыска гына итеп язып куйган. «Чакырттым, операция ясадым, терелеп чыгып китте. 22 октябрь 57 ел». Бу түгәрәк йөзле, сипкелле һәм бик юаш хатын иде. Икенче конвертны ачты. «Чалдаев абый, мин үзем Әлмәт районында бер авылда яшим. 19 яшемдә беренче теләгемә ирештем. Тракторчы булдым. Ләкин мондый матур тормыш миңа озак елмаймады. Явыз шир мине аяктан йыкты. 7нче ел инде шул шир белән интегәм. Больницаларда да күп яттым, ләкин алга үзгәреш күренмәде. Припадкаларым гел кабатланып тора. Бигрәк тә төннәрен йокларга ирек бирми. Тәүлегенә 10-15 мәртәбә кабатлана. Чалдаев абый, сез миңа хат язып берәр киңәш бирә алмассыз микән? Яки үзегез эшли торган больницага дәваларга ала алмассызмы? Көннәрне саный-саный хат көтәм. Назир». Конверт өстендә кыска гына язу. Җавап яздым, киңәш бирдем. 27 ноябрь 59 ел. Өченче алсу конвертны Чалдаев кулында озаграк тотты. «Исәнмесез, хөрмәтле Габделкәрим Абдулович. Куйбышев шәһәреннән кайнар сәлам. Сез минем канлы күз яшем белән язган беренче хатымны билгеле оныткансыздыр да. Мин сөйгән егетем Александр Г.ны терелтүне сорап язган идем. Ул чакта безнең икебезгә дә якты дөнья беткән кебек күренгән иде. Ул үлсә, мин үземә үзем кул салган булыр идем, чөнки мин аны яратам. Хәзер Сашенька тәмам сәламәтләнеп өйгә кайтты. Без әле бәхетебезгә ышанып та бетә алмыйбыз. Сезгә чын күңелебездән рәхмәт укыйбыз. Яшәсен совет врачы Габделкәрим Абдулович Чалдаев. Дан һәм хөрмәт аңа. Люба Д. 16 май 61 ел». Чалдаев тәмәке кабызды. Торып форточканы ачты. Йөзенә салкын бәрелде. Мотор гөрелтесе ишетелде. Ул аэродром янында гына тора иде. Әнә караңгы күктә яшел, кызыл 3 ут күренә.
Ниндидер самолет Казаннан китеп бара. Гүя ул Чалдаев сәламәтләндергән авыруларны алып китә. Әйртән Зиннуровны больницада очраткач, хатларны таба алмадым, хатын ремонт вакытында әллә кая гына тыккан диде дә, беренче палатага кереп китте. Биредә Витя исемле бер малай ята иде. Чалдаев аның янына барып утырды. Витяны урология бүлегенә Яшкараладан китерделәр. Операция яхшы үтүгә карамастан, малай һаман читлектәге кош шикелле моңаеп ята. Җитмәсә, русчада, татарчада начар сөйләшә. Палатада үз тиңнәре дә юк, бар да өлкән кешеләр. Бигрәк тә якшәмбе көннәрдә. Бүтәннәргә дуслары, кардәшләре күчтәнәчләр алып килгән чакларда аңа яман су була. Чалдаев, малайны кызганып, кайчак аңа күчтәнәч мазар алып килгәли иде. Малай әйберләргә кагылмый. Шатланганлыгын бары тик күк күзләреннән генә күрергә мөмкин иде. «Витя бүген именинник, Габделкәрим Абдулович», диде авыруларның берсе врачка. «Аның турында газетага язганнар. Витя, күрсәт әле газетаны». Витя мендәре астыннан газета чыгарып, 4нче биттәге бик вак хәрефләр белән җыелган 10 юллык мәкаләне күрсәтте. Мәкаләдә Марый малае Витя Суворовның бәхетсезлеккә очравы, ятимлеге, ялгызлыгы һәм буйыгуы турында әйтелгән иде. Чалдаев укыды да көлемсерәп куйды. Витяның шатлыгы берничә көнгә генә барды. Якшәмбе көн хәл белә килүчеләр палатага керә башлагач, Витя одеялын башыннан ябып, стенага таба борылып ятты да тынып калды. Шул чак аның караваты янына өлкән яшьләрдәге сестра, Витяның бердән-бер яраткан кешесе Зоя апасы килеп, «Витенька, уян тизрәк, сиңа бер галәмәт кунак килгән», диде дә ике кулын чабып алды. Витя авылдан әбисе килгән дип уйлады. «Юк, Витенька, син торма, мин аларны монда алып киләм. Ләкин үпкәләмә, җаным, барысын да кертә алмыйм, алар бик күп, палатага сыеп бетәрлек түгел», дип Зоя апасы тиз генә түбәнгә төшеп китте. Витя йөрәге леп-леп типкән хәлдә көтеп ятты. Кемнәр икән? Менә ишектә 3 Суворовчы күренде. Берсе карават янына ук килеп басты да: «Кадерле Витя Суворов, безнең бөтен Суворовчылар мәктәбе синең дусларың», диде. Арттарак басып торган 2 Суворовчы да аның янына килеп, бөек рус полководецының төсле буяу белән ясалган рәсемен караватка куйдылар. Алар әллә нихәтле күчтәнәчләр дә алып килгәннәр иде. Витя күзләрен зур итеп ачып, бу таныш булмаган малайларга исе китеп карап торды. Бүләкләренә кагылмады. Булар миңа түгелдер, шаярталар гынадыр дип уйлады ахрысы. Ләкин Суворовчылар шундый ягымлы елмаялар. Берсе Марый малаена охшый төшкәне, күз кысып, малайларча әйтеп куйды: «Витя, Суворовчылар шыңшымый. Суворовчылар батыр егетләр. Син дә, малай, бирешмә. Киләсе якшәмбедә тагын килербез, яме?» Суворовчылар киткәч, Витя бик озак кузгалмыйча ятты. Ләкин авыруларның кайсыдыр Суворов рәсемен карарга дип рөхсәтсез ала башлагач, ул аны 2 кулы белән эләктереп алып күкрәгенә кысты. Икенче якшәмбедә Витя янына Суворовчылар гына түгел, Таң кондитер фабрикасы кызлары да килде. Алар аңа конфетлар китерделәр. Аннары аның янына пионерлар, пенсионерлар, мәктәп балалары һәм укытучылар килеп йөри башладылар. Малайның хәле күзгә күренеп яхшыра башлады. Ул инде көлә, уйный һәм чабып йөри иде. «Витенька, синең ничә дустың бар?» дип сорады бер көнне Чалдаев аңардан. 10 000 дип шатланып җавап бирде малай. «Менә онытма, Витенька». Чалдаев аның башыннан сыйпады. Бер дусты булган малай бермә-бер тизрәк терелә. 2 дусты булганы 2ләтә тизрәк. 1000 дусты булганы 1000 тапкыр тизрәк терелә. Ә синең 10 000 дустың бар. Димәк, син барыннан да тизрәк тереләсең. Күп тә үтмәде, газетада яңа мәкалә басылып чыкты. Ул 10 юл нон-парель һәм Витя Суворовның 10 000 дусты дип атала иде. Беренче мәкаләне, 10 юллык нон-парельне Чалдаев авыруларга үзе әйтеп яздырды. Икенче мәкалә турында ул газетаны кулына алгач кына белде һәм бик уңайсызланып калды. Чөнки анда Витядан битәр Чалдаев турында язылган иде.
Обходтан соң шунда ук өенә кайтып китте. Бу мәкаләне Зиннуров язган иде. Чалдаевның аны ошатмавын, хәтта хәтере калуын белгәч, бик нык гаҗәпләнде, кат-кат гафу үтенде. «Хәзер соң инде», – диде Габделкәрим. «Каләм белән язганны балта белән юнып алып булмый. Моннан соң минем турыда булай күпертеп язмагыз. Мин колдун түгел, кешеләрне әфсен белән терелтмим. Кистем дә ярдым, бу хирург эше түгел. Тегүчегә дә бер кискәнче 7 үлчәргә кушалар, ә хирург 77 тапкыр уйларга тиеш». Бер үк Чалдаев үпкә саклап йөри торган кеше түгел икән. Зиннуровка да артык кырын карамады. Шуннан файдаланып, бер көнне Зиннуров аңардан: «Габделкәрим абый, бер сәер сорау бирсәм ачуланмассызмы? Ни өчен авырулар сезне бу кадәр яраталар?» – дип сорады. «Моңа мин болай гына җавап бирә алам», – дип көлемсерәде Чалдаев. «Бер тапкыр бөек Ньютоннан күк җисемнәре хәрәкәте законнарын ничек ача алдыгыз дип сораганнар. Бик ансат ачтым, дип җавап биргән Ньютон. Чөнки алар турында мин көнне-төне уйлап йөрдем. Канәгатьләндерәме сезне шушы Хуҗа Насретдин җавабы?» «Артыгы белән», дип елмайды Зиннуров. «Ләкин бу матбугат өчен түгел», дип бармак янады Чалдаев. «Югыйсә безнең дуслык бетәчәк». Ак чәчәкләр. Ундүртенче бүлек. Хәйдәр Зиннуров хәзер терапия бүлегенә дә бик еш килеп йөри башлады. Күпләр аны хәтта больница хезмәткәре дип тә уйлыйлар иде. Бүтәннәрне сөйләтергә, үзе тыңларга ярата торган тыйнак һәм вакыты белән хәтта бер катлы булып күренгән, үзен һич тә күпертергә, күрсәтергә яратмаган, тартынучан, оялчан табигатьле бу кеше шулай шауламыйча гына әкрен-әкрен үз эшен эшләп бара иде. Бүген Зиннуров больницага иртүк килде. Кичкә кадәр әле сестралар, әле санитаркалар, әле авырулар, әле врачлар белән сөйләшеп утырды. Аннары кеше күрми торган бер почмакка посып, блокнотын тез өстенә куеп, фронттагы гадәте, күргәннәрен, ишеткәннәрен, теге бу уңай белән күңелдә туган уйларын кәгазьгә тиз-тиз сызгалады. Ә эш бетәр алдыннан ул Гөлшәһидә кабинетына керде. Гөлшәһидә аны эштән соң заводка алып барырга вәгъдә иткән иде. «Мин хәзер эшемне тәмамлыйм, аз гына көтегез инде», – диде Гөлшәһидә нидер яза-яза. Зиннуров кабинеттагы икенче өстәл янына утырды. Өстәлдә ачык китап ята иде. Кызыксынып, тышын кайтарып караса, үз китабы. Зиннуров уңайсызланып, аны тиз генә читкә этәрде дә газета белән ябып куйды. Тышта кояшлы көн. Ләкин кояш инде кабинет тәрәзәсе турысыннан узып киткән. Фәкать каршы як стенаның бер почмагында, түшәм янындарак, уч төбе хәтле генә якты таптырып калган. Әйтерсең, көзге шәүләсе төшкән. Әмма кабинеттагы көзгенең шәүләсе бу урынга төшәрлек түгел иде. Зиннуров башын күтәреп кабинет эшен күздән кичерде һәм шкаф башында никелле ялтыр савыт күрде. Шуның шәүләсе икән. Аннары ак абажурга карап алды. Анда телевизор экранындагы кебек ниндидер хәрәкәтләр хасил булалар да юкка чыгалар. Бераз карап торгач, Зиннуров анда ишек алдының бер почмагы чагылуын төшенде. Ишек алдыннан кемнәрдер узалар, машиналар килә-китә. Кояш нурына туры килгәннәре абажурда ачык булып чагылалар. Фәкать эш юктан гына башланган бу күзәтү язучы күңелендә сәер уй тудырды. Дөнья чагылышлар белән тулы дип уйлады ул. Без аларның бик азларын гына күрәбез, бик азларына гына игътибар итәбез. Күпме гаҗәеп чагылышлар безнең игътибардан читтә кала. Ихтимал, бу чагылышлар радиодулкыннар кебек учсыз-кырыйсыз галәм күләменә дә җәелә торганнардыр. Һәм җирдәге шушы чагылышлар
галәмнән килә торган бик ерак йолдызларның нуры кебек, бүтән планеталардагы кешеләргә ихтимал 100 миллион еллардан соң гына барып җитәр. Анда аларны 100 миллион елдан соң гына тере килеш күрерләр. Мин сезне көттерәм, диде Гөлшәһидә артына борылып. Хәзер бетерәм. Зарар юк. Ашыкмагыз, диде Зиннуров. Кинәт ул нәрсәдер исенә төшерде булса кирәк. Блокнотын алды һәм тиз-тиз сызгалый башлады. Урман инеше, алан, тау, тауны терәп торган ак каен. Каен астына 2 тапкыр сызды. Бу образны ул инде күптән эзли иде. Кинәт табылуына сөенеп куйды. Җәй көннәрендә ул, кулын артка куеп, урманда уйланып йөрергә ярата иде. Бер тапкыр шулай уйланып йөри торгач, бәләкәй генә бер урман инеше янына барып чыкты. Агарак маскына ага иде ул инеш. Өсте көзге кебек шып-шыма. Бөтенләй акмый дияр идең. Кайчак югарыдан я бер сары яфрак өзелеп килеп төшсә, я бер йөнтәс орлык килеп кунса, алар әкрен генә бер якка таба сугыла башлыйлар. Шуларга карап торсаң гына суның акканын сизәсең. Югыйсә һичбер хәрәкәт беленми. Су шундый чиста, төбендә кайчандыр авып төшеп, яртылаш ләмгә күмелгән ботак-чатаклар авачык күренә. Күләгәле урыннарда су кап-кара, кояшлы урыннарда яктырып тора. Көзге урман үзенең бөтен бизәкләре белән баш түбән әйләнеп шунда кереп утырган сыман. Инеш аркылы кемнәрдер тар гына басма салганнар. Зиннуров шул басманың култыксасына таянып, суга карап, су төбе китабын укырга керешә. Аннары башын күтәреп, тирә юненә күз йөртә. Басманың теге ягында зур гына алан. Алан артында текә тау. Тау битенә нарат, чыршы агачлары үскән. Шул текә тауга озак карап торсаң, ул агып килә сыман тоела. Әйтерсең, шарлама кебек югарыдан ишелеп төшә. Күз ачып йомарга да өлгермәссең, аланны басып китәр төсле тоела. Тик аланның тауга барып терәлгән читендә бердән-бер киртә бар. Бер төптән 5 тармаклы каен үсеп чыккан. Менә шушы каен шуып килгән мәһәбәт тауны терәп туктаткан кебек. Аңа бик авыр ахрысы бу тауны терәп торулары. Кайрысы каралып, җыерчыкланып беткән. 5 тармагының берсе җирдән 1 метр бияклектә сынган, икенчесенең ябалдашы юк, әйтерсең кисеп ташлаганнар. Ул телеграм баганасына охшап калган. Өченчесен дә күптән түгел генә давыл сындырган ахрысы, сынган өлеше башка агачлар өстенә авып асылынып тора. 5 апа сеңелнең фәкать 2се генә үсеп утыра. Менә шул каен янына Зиннуров иртә белән кояш яңа гына чыгып килгән чакта бара торган иде. Кояшның беренче нурлары иң элек шул каенның башына төшә һәм каеннан «Хәлләрегез ничек, сеңелкәш?» дип сорый шикелле. Мондый чакта бу карт каен гүя яшәрә, яктыра, ләкин мондый рәхәт минутлары аның азрак була. Күбрәк аңа зәһәр җилләргә каршы торырга туры килә. Зур тау үзенең биниһая авырлыгы белән аңа көннән-көн ныграк баса. «Кит юлымнан!» дип әйтә шикелле. Зиннуровның тауларны терәп торган карт имәннәрне күргәне бар иде. Ләкин имән инде ул, аңа гаҗәпләнмисең. Тирәсендә бала-чагалар әйлән-бәйлән уйный торган зифа ак каенның шундый көченә, шундый кодрәтенә сокланмыйча мөмкинме соң? Ак каеннар медицина эшчеләре. Тау дигәне кешеләр өстенә ишелеп килә торган чир. Шулай чагыштырсаң аңлашылыр микән? Әллә көләрләр генә микән? Гөлшәһидә урыныннан торды. Сәгатенә карап алды. Халатын салып сумкасына тыкты. Зиннуров аны больницада ак халаттан гына күрергә күнеккән иде. Ак кием Гөлшәһидәгә ниндидер пакьлек, нәфислек һәм тәгаен генә әйтеп тә аңлатып булмый торган шәфкатьлелек бирә иде. Гади кием белән ул башкаларга охшады да калды. Бу шул хәтле күзгә бәрелеп тора торган кискен үзгәреш булганга, Зиннуров соңыннан да озак оныта алмады. Дөрес, гади киемдәге Гөлшәһидә аңа аңлаешлырак иде. Ул андыйларны тормышта күп күрде. Ләкин ул ак халатлы Гөлшәһидәне идеаллаштыра иде. Шуңа күрә аңлашылып бетмәсә дә, аны өстенрәк күрә иде. 15 минуттан алар завод идарәсенең ишегеннән кереп, икенче катка күтәрелделәр. Озын коридорның аргы башына уздылар.
Зиннуров хәтерли. Бу заводка ул еш килгәле иде. Биредә элек такта белән генә бүленгән ниндидер бүлмә иде. Хәзер такталарны сүтеп алгач, иркен, матур холл булган. 2 пальма китереп утыртканнар, диван, урындыклар тезеп куйганнар. Стенада медикларның эше турында зур гына фотостенд. Шунда ук җәмәгать тәртибендәге поликлиниканың авыруларны кабул итү сәгатьләре турында белдерүләр дә бар. Алар медпункт бүлмәсенә кереп чишенделәр. Ул арада башка врачлар да килеп җиттеләр. Зиннуров аларны белә иде, исәнләште. Аннары алар башка бүлмәләргә кереп киттеләр. Зиннуров авырулар янында утырып калды һәм сүзләренә колак салды. Аннары үзе дә сүзгә кушылды. Шулай 2 сәгать үтте. Бары тик актыкка авыру чыккач кына ул Гөлшәһидә янына керде. Кайтып китмәдегезмени, Хәйдәр абый? Диде гаҗәпләнеп Гөлшәһидә. Интегеп беткәнсездер бит. Гөлшәһидә ханым, зур эш башлап җибәргәнсез. Шәриф ага Камалның Матур туганда исемле романы бар. Мин дә менә шул матур туган чакка туры килдем. Алар киенеп урамга чыктылар. Урам утлары тирәсендә кар бөртекләре ак күбәләкләр кебек бөтереләләр. Көне буе диярлек бина эчендә булганга, һава сулап туймаслык татлы тоела. Мондый кичләрдә биек таудан чана шуарга рәхәт. Гөлшәһидә көлеп җибәрде. Сез, язучылар, Хәйдәр абый, гади генә нәрсәләрдән дә әллә ниләр уйлап чыгарасыз. Матур туганда. Нинди матур туганда булсын? Алай күккә чөймәгез, егылып төшәрбез. Нәкъ шулай. Матур туганда, диде Зиннуров аңа каршы килеп. Нигә без үзебез тудырган матурлыктан уялырга тиеш? Салават күперен тоныкландырсаң, аннан ни кала? Егылудан куркырга ярамый. Беләсезме? Сезне монда делегат доктор диләр икән. Сөйеп әйтәләр алар моны, Гөлшәһидә ханым. Халык ялагайланырга яратмый. Ул я сөя, я кире кага. Сезнең янга өстенә киң якалы, җылы фуфайка кигән олырак яшьтәге бер ир керде бит. Дядя Саша ул, фрезеровщик. Аның сезгә 2нче тапкыр күренүе икән инде. Душа доктор, диде ул сезнең турыда. Ә сезгә күренгәнче ул амбулатория врачына барган булган. Бардым ди, яшь кенә бер кызый кабул итте үземне ди. Авызында папирос, төтенне нәкъ борыныма өрә. Ә мин, ди дядя Саша, тәмәке тартмыйм. Борынымны кая яшерергә белмичә аптырап утырам. Җитмәсә ди, үзеннән сарымсак, тир һәм скипидар исләре килеп тора. Шунда ук минут сайын ниндидер бер хатын кирип чыгып йөри, шаркылдап көлешә-көлешә сөйләшеп алалар. Ә мин, ди дядя Саша, йөрәгемне кулым белән тотып утырам. Бер вакытны бу кызый миңа әйтә: "Кай җирегез авырта?" ди. Мин әйтәм: "Йөрәгем üzülеп төшкәндәй була, иптәш доктор." Ул нидер язды да торып чыгып китте. Мин бер үзем калдым. Көтәм 5 минут, 10 минут. Кайтты бу. Гражданин ди, сез кыскарак тотыгыз, анда халык көтеп тора икән ди. Күрәм, моның чипчиста халат капламасына варенье тамган. Күземне генә ала алмыйм бит шул варенье табыннан. Ахрысы сизде бу. Борыла төшеп, варенье табын теле белән яларга тотынды. Ну, мин әйтәм, ди дядя Саша, тамаша. Әгәр мин шундый эшне эшләсәм, карчык валлаһи борып чиметкән булыр иде. Буларны сез үзегез уйлап чыгаргансыздыр, диде Гөлшәһидә кызарып. Юк, ихлас, бер бөртек үземнән кушмадым. Халык та тыңлап тордымы? Дип борчылды Гөлшәһидә. Әлбәттә. Зиннуров башын селкеп елмаеп куйды. Ә Фәридә апа сезгә бер нәрсә дә сөйләмәдеме? Кайсы Фәридә апа? Умырткалыгы авырта торган. Карлыгачка охшаганрак хатын. Шире турында сөйләде? Ул бит былтырлары Кәҗә бистәсендәге Гәззә исемле бер имтомчыга йөреп даваланган. Гәззә моны кайнар сулы мичкәгә кертеп утырта да, өстән иске капчыклар белән каплап куя икән. Фәридә апа бөтен отпускысын шул мичкәдә утырып чыккан. Аңардан хәзер бөтен завод көлә. Ширатта да күзен ачырмадылар. Юк, көлке түгел бу, Хәйдәр абый, диде Гөлшәһидә. Бу котышкыч нәрсә.
Ул мишкәдә утырып үзенә яңа авыру алган. Аның йөрәге бик начар. Аны больницага салырга кирәк. Югыйсә, бөтенләй инвалид булып калуы мөмкин. Ләкин халык медицинасы дигән бер нәрсә бар бит, диде Зиннуров сак кына. Бар. Ләкин имтомчылык белән халык медицинасы икесе ике нәрсә, Хәйдәр абый. Имтомчылар кешеләрнең бәхетсезлеген үзләренә җиңел кәсеп чыганагы итеп карыйлар. Алар тисә тигенгә, тимәсә ботакка дигәндәй бер нәрсәгә дә җавап бирмиләр. Өшкерү-төкерү яки авыруны кайнар сулы мишкәгә утыртып, өстән иске капчык белән ябып кую кемгә файда итсен? Сөйләшә-сөйләшә алар Гөлшәһидә тора торган өйнең капкасы төбенә үк килеп җиткәннәр иде. Гөлшәһидә, тамагыгыз да ачкандыр дип, Зиннуровны чәй эчәргә чакырды. Рәхмәт. Чәй эчәр өчен генә булса кереп тормас та идем, дип елмайды Зиннуров. Өй тормышыгызны да күрәсем бик килә. Өйдә Гөлшәһидә Зиннуровка кечкенә генә альбом тоттырды. Без Хәтирә апа белән табын әзерләгәнче, менә шуны карыйтыргыз әле, диде ул. Безнең заманда авыл кызы белән шәһәр кызын айыру кыен түгел әле. Альбомның беренче битләрендә чәчен турыдан ачып тарап үргән авыл кызчыгы күзләрен терәп карап тора. Аннары бу кыз рәсемнән рәсемгә дигәндәй үсә бара. Киеме ярым авылча, ярым шәһәрчә, чибәрләнә. Төсмерендә хәзерге Гөлшәһидәгә хас сызыклар ачыклана. Менә ул бөтенләй шәһәр кызы булган. Студентка. Чәчен таратып төшкән. Нәкъ такташның мәхәббәт тәүбәсендәге шикелле. Кара болыт кебек тузган чәчләр. Әнә ул елмаеп төшкән. Фотограф аның ниндидер бик бәхетле бер минутын эләктереп алган күрәсең. Йөзендә шул кадәр ихлас шатлык, күзләрендә шул хәтле нур. Алар хәтта җансыз кәгазьне дә җанландырган кебек. Ә иреннәре яраталармы, үчеклиләрме, назланалармы? Ә аннары инде Гөлшәһидәнең барлык рәсемнәрендә дә диярлек ниндидер яшерен сагыш, моң күзгә бәрелә. Хәтта ак халат киеп төшкән рәсемнәрендә дә ул уйчан. Әллә барлык рәсемнәренә хас шушы уртак сыйфатмы? Әллә кереп чыгып йөрүче Гөлшәһидәнең үзеннән аңкып торган эчкерсез табигыйлекме? Больницада чакта Зиннуров күңелендә туган Гөлшәһидәне ике төрле итеп күрү тойгысын әкренләп юкка чыгарды. Үз-үзенә гел контроль ясап торырга күнеккән язучы моңа чиксез шатланды. Чөнки иҗат өчен, образ бөтенлеген тудыру өчен моның әһәмияте әйтеп бетергесез зур. Азмысың безнең әдәбиятта, сәнгатьтә 2-гә, 3-кә, 10-га, 20-гә бүленгән һәм шундыктан баштан аяк ясалма чыккан образлар. Зиннуровның үз әсәрләрендә дә булар җитәрлек. Образлар сәнгате әдәби иҗатта иң кыены бит. Кухня ягында күңелле тавышлар ишетелде. Асыябыз кайтты, диде Гөлшәһидә. Хәзер сезгә дә күңелсез булмас инде. Дөрес икән. Бу кызда җил давыл бар икән. Тып-тын бүлмәгә ул үзе белән яшьлек шау-шуы алып керде. Аның кунак белән тартынмый күрешүләре, бер юлы сүзгә кушылып китүләре, чәчәкләргә һәм пәрәмәчләргә ихластан сокланулары, көлүләре, урамда булган происшествияләр турында кызыклы итеп сөйләп ташлаулары, Зиннуровның повесте турында фикерен үзеп әйтүләре, ниһаять кулына гармун алып сыздырып җибәрүләре һәм гармунга кушылып ак ярымны җырлаулары гаҗәп күңелле бер дөнья тудырды. Зиннуров талантлы, нурлы, чая шәхесләрне ярата иде. Ә Асия Зиннуров моны тиз күреп алды. Күп кырлы асыл таш шикелле төрле чагылышлар белән уйный торган шәхес. Зиннуров сәгать 10-нарда гына кайтып китте. Гөлшәһидә аны озата чыкты. Бүгенге көн өчен мин сезгә ничек дип рәхмәт әйтергә дә белмим, диде Зиннуров. Тагын матур тугандамы? Асияның җыры дулкынландырды дисәгез генә, дип көлемсерәде Гөлшәһидә. Юк, мине бүген күп нәрсә дулкынландырды. Әйтсәм, комплимент дип уйларсыз. Язучыга геройы сулаган һаваны сулау да бер бәхет. Ишекне бикләгәч, тар, текә караңгы баскычта Гөлшәһидә өйдән ишетелеп торган гармун тавышына колак салып, Асия тагын ак ярым көен уйный иде. Күзләрен йомды да стенага сөялде. Аның йөрәк хисләре кузгалган иде. Ул еларга әзер иде.
Ләкин нәкъ шул мизгелдә кемнеңдер ишек кармалавы ишетелде. Гөлшәһидә куркып: «Кем анда?» дип сорады. «Бу мин, Гөлшәһидә апа», диде Диләфрүз. Гөлшәһидә йөгереп төшеп ишекне ачты. Диләфрүзне кочып алды. «Ни булды?» дип куркып сорады. «Үземне кая куярга белмәгәнгә генә килдем. Зинһар, гафу итегез. Юматшаның хәле бик авыр. Үлә ахрысы инде, җаным». Диләфрүз Гөлшәһидәнең күкрәгенә капланды да елап җибәрде. Гөлшәһидә аны юата-юата өйгә алып керде, өстен чишендерде. Хәтирә апа, Асия йөгереп чыктылар. Алар да аны тынычландыра башладылар. Диләфрүз урамда озак йөргән ахрысы, тәмам туңып беткән, дер-дер калтырый. Хәтирә апа тиз генә кайнар чәй китерде. Диләфрүз белән Юматшаны кызганып, өчесенең дә үзәкләре өзелде. Ничек булганын сөйләттеләр. Больницага кайчан барганлыгын сорадылар. Диләфрүз күптән түгел генә больницада булган икән. «Нигә аның янында куна калмадың?» дип сорады Гөлшәһидә. «Мансур абый кайтарып җибәрде. Бүген ул тагын үзе куна калды. Аңа да бик кыен. Ул бик ябыкты. Әбүзәр абзый да көн сайын килеп карый. Шулай ук үләр микәнни инде Гөлшәһидә апа? Мин ансыз нишләрмен? Нигә мин шундый бәхетсез?» Диләфрүз тагын учына капланып елый башлады. Аннары тиз генә урыныннан торды. «Гафу итегез инде, кайтыйм». «Юк, бер кая да җибәрмим. Үз янымда кунасың», диде Гөлшәһидә Диләфрүзне иңнәреннән кочып. Алар бер караватка яттылар һәм бик озак сөйләштеләр. Диләфрүз Сәләхтән ничек күңеле бизгәнен, мәхәббәттә алдануның никадәр ачы, газаплы булуын, ирләргә гомумән ышанмый башлавын, ирләрнең барысы да аңа эгоист булып күренүен, ә Юматша белән танышканнан соң фикерләренең тагын тамырдан үзгәрүен сөйләде. Күрәсең, коточкыч хәсрәт Диләфрүзне танымаслык итеп үзгәрткән. Аны бик күп уйландырган, җитлектергән, олыгайткан. Ул инде үзенең мәхәббәтен яшерми, аңардан оялмый, курыкмый иде. Бу инде кыз кеше тормышында бик зур үзгәреш. Бу инде чын мәхәббәт. «Безнең танышуга сез сәбәпче булдыгыз инде», диде Диләфрүз. «Хәтерлисезме, мин сезгә апаның китабы эченнән табылган язу турында язган идем. Сез ул язу турында Мансур абыйга язгансыз. Ул аны миннән килеп алды. Аңардан Юматша алган. Юматша шул язу белән мине эзләп тапты. Шулай танышып киттек». «Ул язуның очына чыктылармы соң?» дип сорады Гөлшәһидә. «Чыгам дип әйткән иде Юматша. Бу язуны ул күптән түгел генә врачларның шәһәр клиникалары патолого-анатомик конференциясендә укыган булган. Халык бик нәфрәтләнгән, позор дип кычкырганнар. Фазылҗан абый шантаж дип атаган. Ул конференциядә Мансур абыйны хур итәргә, берни белми торган хирург дип күрсәтергә тырышкан. Мансур абый сүз сорагач, аңа сүз бирмәс өчен ниләр генә кылынмаган. Халык таләп иткәч кенә Мансур абыйга сүз биргәннәр. Юматша әйтә, Мансур бик әйбәт чыгыш ясады. Яңгура үзе халык алдында бик уңайсыз хәлгә калды ди. Юматша әйтә, бу записка Яңгураның катнашы белән эшләнгән булырга тиеш. Хәзер экспертиза тикшерә икән. Юматша әйтә, Мансур абыйга эшендә бик кыен, ди Гөлшәһидә апа. Юматша миңа кичә сер итеп әйтте. Мансур абый көн сайын сез йөри торган юлга чыга икән. Бер дә очратканыгыз юкмы? Юк, диде Гөлшәһидә әкрен генә.
Габдрахман Әфсәләмов. Ак чәчәкләр. Бишенче бүлек. Больница тирәләрендә һәр вакыт җәен, кышын, язын, көзен үзенә бер төрле әчкелтем-төшкелтем ис була. Аны бүтән исләр белән нигәдер чагыштырмыйлар. Чагыштырырга мөмкин дә түгел, күрәсең. Больница исе диләр. Йөрәгемә тия шул больница исләре дип әйткәнне кем генә ишетмәгән. Әмма бүген палаталарга гаҗәеп хуш ис, алма исе таралган. Әйтерсең, һәр палатага йөге белән алма китереп аударганнар. Авырулар шул алма исенең рәхәтеннән исергәндәй тын гына, ыңгырашмыйча гына яталар. Алар инде тән сызлауларында, рухи газапларны да җитәрлек күргәннәр. Кайберләренең киләчәккә өметләре дә бик чамалы. Ләкин шушы минутта аларга бүтән бер нәрсә дә кирәкми. Тик алма бакчасына караган тәрәзәләрне генә япмасыннар. Дөрес, палаталарда аз гына җил уйный, салкынча да кебек. Ләкин бу алма исе шундый татлы, шул хәтле күп нәрсәләрне искә төшерә, шул хәтле күп нәрсәләрне сагындырып яңарта, җиле дә, салкыны да куркытмый. Берәүләргә, башлыча авыл кешеләренә, авылга алма сатучы килгән күк тоела. Икенчеләренә, шәһәр кешеләренә, әниләре базардан кәрзине белән алма алып кайткан шикелле, шытырдатып алма ашыйлар имеш. Тик шунысы гаҗәп, үзләре әллә кайчан әти-әни булып, хәтта әби-бабай булып беткән кешеләр дә бүген үзләрен бала итеп күз алдына китерәләр. Әллә шуңа күрә инде моңы, сагышы, шиге өмете, кайгысы, шатлыгы барысы бергә күңелне татлы итеп сызландыра. Идәннәр әйбәт итеп юылган, палаталар чиста итеп җыештырылган, урын, җир, салфеткалар бар да ак кар кебек. Авыруларның күлмәкләрен дә алмаштырдылар. Санитаркалардан соң палата сестралары, аннары өлкән сестра үзе янә бер тапкыр һәр палатага керә-керә тәртипне тикшереп чыкты. Бераздан санитаркаларның, сестраларның тыз-быз йөрүләре дә тукталды. Барлык палаталарда да профессор обходы алдыннан гына була торган хөрмәтле, тантаналы тынлык урнашты. Асия юрганын ияк очына кадәр үк тартып, кайнар күзләре белән ишеккә карап ятты. Күрше палаталарда профессорның тавышы ишетелә башлагач, күңелен тагын тирән борчу басты. Профессор янына ул өмет белән килде. Профессор белән сөйләшкәч, аның сүнәр-сүнмәс кенә җемелдәгән өмете ышаныч булып әверелә башлады. Төнлә уянып китсә, шундук беренче прием исенә төшә. Профессорның һәр сүзен, һәр хәрәкәтен, һәр ишарәсен, йөзендәге һәр үзгәрешне күңеленнән яңадан җентекли башлый. Юк, профессор аны алдамады шикелле. Асия чыннан да терелер. Аның бик тереләсе килә бит. Тик нишләп соң ул профессорга яки Маһирә апасына, яки Вера Павловнага күңелендәге барлык борчуларын да сөйләп бирмәде икән? Әллә бүген сөйләргәме? Шушы ук минутта үз-үзен кызганудан һәм кимсенүдән күзләре яшь белән тулды. Яңаклары кызып китте. Ул арада палата ишегендә муенына фонендоскопын аскан кыска ак мыеклы, озын буйлы профессор. Аның артыннан бер төркем врачлар күренде. Ирләр, хатын-кызлар. Бу кадәр врачларны күргәч, Асия тәмам бөреште. О, монда да алма караклары ята икән, диде профессор шат тавыш белән. Исе нитра, Мария Митрофановна, дип ул беренче караваттагы олырак хатынга мөрәҗәгать итте. Һәм шунда ук карашын яшь кенә хатынга күчерде. Кәримә апа нәрсә ди? Яле әйтеп бирегез. Нинди алма исе? Кайсыгыз яхшы хозяйка? Алма булгач алма исе инде, диде Кәримә шаягына көлеп. Аның сортын кем сорап торган? Юк, Кәримә апа җаным, сорарга кирәк. Антоновка исе бөтенләй башка ул. Антоновканы кәбестә белән бергә тузласаң, мунчадан соң ашарга... Авылда аны печән астына да күмеп куялар. Гыйнварда, февральдә печән астыннан чыгарсаң, барлык болыннарның хуш исләре аңкый аңардан. Профессорның йөзе шундый көләч, әйтерсең ул бары тик алма турында гына уйлый.
Ә үзенең җитез күзләре инде караваттан караватка, авырудан авыруга күчеп, барысының да хәлләрен белеп алырга өлгергән. Ул Маһирә ханымның һәр авыру турындагы аңлатмасын игътибар белән тыңлый да, авыруны үзе карый башлый, сораштыра, аннары авыруның үзенчәлекләре турында врачларга сөйли. Асиягә буларны тыңлап яту күңелсез иде. Ул юрган астыннан шыпырт кына карап, врачларны күзәтте. Ләкин 6-7 врач арасыннан фақат берсе генә аның игътибарын тартты. Бу врач хатынны ул беренче килгән көнне баскычта күргән иде. Ләкин ул чакта аны энә күзеннән үткәрә алмады, чөнки күзләрен яшь томалаган иде. Бер караганда бу врач яһүд яки гөрҗи кызына да охшаган. Куе кара чәч, ак йөз, сызылып киткән каләм каш. Тик борыны гына аларныкы кебек кылыч һәм зур түгел, туры, нәфис борын. Мондый озын зифа буйлы, каләм кашлы, зур кара күзле, йылкылдап торган авыр кара толымлы, киң, шома маңгайлы сылу кызлар Норлат якларындагы кайбер татар авылларында гына үсәләр. Борын заманнарда картлар шундый чибәр кызларны "Булар Болгар нәселеннән, сөякләре асыл аларның" дип мактый торган булганнар. Хәер, бу кадәресен Асия белми иде инде. Профессор урыныннан торып, Асия янына килде. Кызның яңакларына ялкын капты. Күзләре усалланып елтырый башлады. "Исән, миссис Асенька", диде профессор аның янына утырып. "Нәрсә булай пустың?" "Я, бир әле кулыңны." Һәм ул кызның курка-курка гына сузган кулыннан тотып, тамыр тибешен саный башлады. "Борчылырга кирәкми, кызым." Маһирә ханым сөйли башлагач, профессор аңа "Сатис" дип бер сүз әйтте дә, йомшак кына көлемсерәп, минем куркак буланым" дип урыныннан торды. Һәм бая Асия күзәткән хатын врачка мөрәҗәгать итеп, "Сезгә минем үтенечемне җиткерделәрме?" дип сорады. Һәм аның "әйе" дигән ишарәсен күргәч, "Алайса, Асияны сезгә калдырам" дип, икенче авыру янына күчте. Гөлшәһидә Асиягә иелеп, "Тынычланыгыз, мин керермен әле, сөйләшербез" дип пышылдады. Ирләр бүлегендә профессор иң элек Исмәгыйль Хәйретдинов янына узды. Исмәгыйль сугышка типсә тимер үзәрлек егет булып киткән. Бик күп сугышларда катнашкан, зур батырлыклар күрсәткән. Инде сугыш актыгында Герман елгаларының берсен кичкәндә ул суга баткан, боз астына киткән. Кемдер аны шинель чабуыннан тартып чыгарган, авызына спирт куйган да, җаны булса терелер әле дип, боз өстендә калдырып киткән. Исмәгыйль госпитальдә генә аңына килгән. Ләкин шуннан соң инде ул аякка басса да саулыкка туймаган. Хәзер ул бер юлы әллә ничә авыру белән авырый иде. Кан басымы 230-240 тирәсеннән төшми. Тыны бетә. Бөеренең берсен бөтенләй алып ташлаганнар. Икенчесе дә начар эшли. Ул инде 17 ел буе шулай азаплана. Һәм үзлексез дәвалануга карамастан, хәле көннән-көн начарлана бара. Бары тик бу кешенең яшәүчәнлегенә һәм түземлелегенә генә гаҗәпләнергә кала иде. Сугыш күләгәсе. Сугыш газабы бу ди торган иде профессор аның турында сүз чыкканда. Ләкин үзе белән сөйләшкәндә ул "Син бүген, Исмәгыйль, бөтенләй ару күренәсең" диде. Профессор Таһиров үзенең пациентларының үй хәлләре турында да сораштыра, эшләре белән дә кызыксына иде. Менә бүген дә шундый йөгерек бер сөйләшү булып алды. Зәй электростанциясе төзелешендә эшләүче инженер молния алган. Кайтырга чакыралар икән. Райком секретары кышка әзерлек турында борчыла. Шәйхук исемле авыруның бригадасына коммунистик хезмәт бригадасы исемен биргәннәр. Бригадир үзе монда кырын ятып әвен суга. Бу сүз профессорның күңеленә бик хуш килде ахырсы. Рәхәтләнеп көлеп алды. Аннары Шәйхукка бармак янады. Бу карт эшчене ул күптән белә һәм ярата иде. Бер вакыт, әле сугышка кадәр, лабораториядәге чит илдән китерелгән бер аппаратның валигын сындырдылар. Нинди генә мастерларга күрсәтмәделәр, берсе дә төзәтә алмады. Шәйхук бер генә карады. "Була, ник булмасын" диде. "За границада да моны әдәм баласы ясаган иш." Шуннан да ул валикны ясап бирде. Аннары Әбүзәр абзыйның лабораториясе өчен тагын бик күп нәрсәләр эшләде. Әбүзәр абзый күргән саен аның алдында эшләпәсен салып, беренче булып үзе сәлам бирә иде. Ниһаять, профессор үзенең бөтен свитасы белән Сахалинга килеп керде.
Менә кайда алма караклары булмас дип уйлаган идем, диде ул елмаеп. Алма дигәндә барысының борыннары кычыта икән. Яй, сәнмесез, алма караклары. Палатада каты авыру булмаса, артист авызына су кабып ятар дип уйлама. Зиннуровның хәле аз гына яхшыру белән Николай Максимовичның да теле ачылды. Хак сүзгә җавап юк, бәрәңгедә сөяк юк, Әбүзәр Гирәевич, дип шунда ук эләктереп алды артист. Алма урларга йөрмәсен дип Маһирә Хәбировны минем ыштанны да салдырып алырга кушкан. Ләкин алма дигәндә без аңа гына карамыйбыз. Профессор башын артка ташлап җан рәхәте белән көлеп җибәрде. Ә Маһирә ханым артистны шелтәләргә дип авызын ачкан иде. Артист аны шунда ук бүлдереп, «Беләм», диде. «Яратканыңны да беләм. Әнә, Верочка белән Гулечка да миңа күз кысалар». Һәм Әбүзәр абзыйга таба башын борып, «Бу хәтле матур хатын-кызны мине күрсәтер өчен алып килдегезме?» дип сорады. «Тамара Ивановна», диде ул невропатологка. «Яшерегез әле шул кара күзләрегезне, зинһар. Акылдан яздыралар бит. Эх, нинди көннәргә калды минем газиз башкайларым», дип тирән итеп күрсенде артист. Карагыз, бу затлы авыру. Аның юбилейын бөтен союз күләмендә уздырдылар. Бүләккә бер йөк катыргы, 2 йөк ваза, 7 сәгать һәм эшләми торган телевизор алып бирделәр. Ярар, буларын Николай Максимович эш беткәч сөйләрсез. Ә хәзер йөрәгегез турында, диде профессор көлеп туктагач. Йөрәк нәрсә? Бер тибә, бер туктый. Кайчак 2 тибеп бер туктый. Монысы инде терелү галәмәтедер дип уйлыйм. Гөлшәһидә Бәдриевна гел шулай ди. Гөлшәһидә комач кебек кызарды. Бу артист үзенең шаяртулары белән теләсә кемне уңайсыз хәлдә калдыруы мөмкин. Маһирә ханым профессорга электрокардиограмма лентасы сузды. Профессор аны яктыга тотып карый-карый артистка «Сөйләгез, мин тыңлыйм», диде. «Хикмәт шул тәкъдир лентасында инде, Әбүзәр Гирәевич», дип күрсенде артист. «Минем эшләр бик хөрти ахрысы». «Әйе», диде профессор сузып. «Хирург чакыртып, иреннәрегезне яматмыйча булмас». Профессор бөтерелеп торган лентаны Маһирә ханымга бирде дә, урыныннан торып, Николай Максимовичның кулына җиңелчә генә кагылып алды. Бу аның ярату билгесе иде. 2-3 көн ятыгыз әле, аннары турып йөрергә рөхсәт итәрбез. Хәлләрегез әйбәтләнүгә бара, туганкай. Менә шул. Профессор учучы инженер Андрей Андреевич Балашов янына күчеп утырды. Мендәрдә аның зур такыр башы карбыз кебек ялтырап ята иде. «Я, бугауланган батыр, хәлләр ничек?» дип сорады профессор аңардан. «Бугауларны алып ташласагыз иде, Әбүзәр Гирәевич», дип ирләрчә якты итеп елмайды очучы. Профессор аның караваты кырыеннан салынып торган лямканы кулына алып, ачып-ябып карады. «Каптырмасы бик җайлы икән моның. Тагын 1-2 пар шундый каптырма ясатып булмас микән, Андрей Андреевич?» «Ник булмасын?» дип Балашовтан алда артист җавап бирде. «Бәясендә тормасагыз, 100-не дә ясап бирәбез». Маһирә ханым Балашовның төнлә начар йоклавын, бастырылуын, билем авырта дип зарлануын әйтте. Йөрәк авыртуы бетеп бара, соңгы берничә көн эчендә тыны кысылмаган. Йөрәк тибеше ачык ишетелә. Авыру ян белән ятарга рөхсәт сорый. Тыйганны тыңламыйча бик күп эшли. «Нәрсә эшли?» дип сорады профессор. Маһирә ханым Балашовның юрганын күтәрде. Анда китаплар, белешмәләр тулган иде. Хәтта бәләкәй генә чертеж тактасы да бар. Карандашын төшеп китмәсен дип бау белән бәйләп куйган. «Бу нәрсә? Конструкторлар бюросымы?» дип сорады профессор. Ярый әле Маһирә ханым Балашов янына завод кешеләренең бер туктаусыз килеп йөрүләрен, булай кертмәсәләр кичен арткы ишектән кереп, Балашов биреп җибәргән кәгазьләрне бик сөенеп алып китүләрен белми иде. «Эшләмичә ята алмыйм, Әбүзәр Гирәевич, гафу итегез», диде Балашов. Профессор бик каты ачуланыр дип көткәннәр иде, ә ул артык арамаска гына кушты. «Хезмәт иң яхшы дару ул», диде. «Ята башлауына күпме булды инде?» дип сорады аннары профессор, һәм фонендоскоп белән Балашовның күкрәген җентекләп тыңлады. Авыртулары турында сораштырды һәм сынын турайтып Маһирә ханымга мөрәҗәгать итте. «Минемчә, ян белән борылып ятарга рөхсәт итәргә мөмкин». Бу минутны Балашов түземсезлек белән көткән иде. Гел чалкан яту кытышкыч газап иде. Күкрәкне 1000 потлы таш баскан, арка сөяге каты беткән.
Ичмасам, бер генә минутка булса да кырын яту, утырып туру түгел, кая ул? Кырын яту теләге ком сахрасында бер йотым суга сусаудан да көчлерәк иде шикелле. Җаны теләгәнчә борылып ята алучы Николай Максимовичны ул дөньядагы иң бәхетле кеше дип саный иде. Ләкин шушы бәхетле минут килеп җиткәч, кинәт Балашовның күңелен курку басты. Аның һавада моторы бозыла башлаган самолетны корсагына утыртканы бар иде. Андый самолетны күктә тутып булмый бит, тизрәк җиргә төшерергә кирәк. Котылу җирдә генә. Ләкин җир якынлашкан саен, бәрелеп шартлау куркынычы да күз ярмәс тизлек белән якынлаша. Рычакларны тартып, самолетны тагын һавага күтәрәсе килә. Менә хәзер дә шуңа охшашлырак бер тойгы кичерә башлады Балашов. Бер секунд эчендә маңгае тирләп чыкты. Биразга калдырып торыйк дип үтенәсе килде. Бәлки, иртәрәктер әле. Инфарктлы авыруларның вакытыннан элек турып утырулары сәбәпле генә кинәт үлеп китүләре турында аз сөйлиләрмени? Алар колакка керми калмый ич. Яле туган, әкрен генә уң якка борылыйк, диде профессор, һәм сак кына булыша башлады. Маһирә ханым, Гөлшәһидә, Вера Павловна шулай ук ярдәмгә сузылдылар. Палата эче тып-тын булып калды. Авырулар да, врачлар да гүя сулыш алудан туктадылар. Балашов җай гына уң ягына борылды һәм шунда ук елмая башлады. Ләкин профессорның йөзе һаман бик җитди иде. Ул авыруның кулын ычкындырмады, аннары тагын йөрәген тыңлады, бары тик шуннан соң гына җиңел сулап, «Менә шулай», диде. Бүтәннәрнең дә йөзләре яктырып китте. Ә артист ике кулын кушырып яткан җиреннән селкә-селкә «Андрюша, җир, тәбрик итәм!» дип кычкырды. Балашов врачларга рәхмәт укый башлагач, Әбүзәр абзый аны бүлдерде. «Монысы соңыннан», диде һәм урындыгы белән Зиннуровка таба борылды. «Хәлең ничек?» «Хәйдәр». Профессорның Зиннуров янына 3-ме, 4-ме килүе иде инде бу. Хәйдәр янына утыргач, аның тавышында, йөзендә, кул хәрәкәтләрендә сүз белән әйтеп биреп булмый торган үзенә бер төрле җылылык, йомшаклык хасил була иде. Зиннуровның хәле беренче көннәрдәгегә караганда беркадәр яхшыра төшкән иде. Йөрәк авыртуы кимегән, тыны да элекке кебек минут саен кысылмый. Әмма йокысының һаман рәте юк. Әле төш күрә, әле саташа, әле бастырыла. Бүген төнлә күкрәге бик каты кыскан. Йөзе, куллары хәзердә аппак, бармаклары калтырап тора. Пульсы зәгыйф, йокы артерияләрен бөтенләй капшап булмый. Йөрәк тибү тавышы тонык, үпкәләрендәге хырылдау да бетмәгән әле. Ләкин профессор моннан башка да нәрсәдер сизә иде ахрысы. Нык итеп әйтә куйды. «Сират күперен киштек дияргә ярый туганкай». Һәм авырының ябык кулына җиңелчә генә кагылып алды. «Тереләсез. Бүтән бер нәрсә турында да уйламагыз. Мәдинә ханым сезгә күп итеп сәлам әйтте. Кунакка көтә. Фатихәттәй карлыган вареньесы әзерли». 4-нче караваттагы яңа авыруны Әбүзәр абзыйның беренче күрүе иде. Авыруның киң маңгае аркылы бер колагыннан икенчесенә кадәр кыршау сыман кызыл эз сузылган. Чырае сүрән, күз карашы авыр. Маһирә ханым аны йөрәк пристубыннан соң ашыгыч ярдәм машинасы белән китереп салганлыкларын әйтте. Нитроглицериннан һәм морфи, атропин, камфора уколларыннан соң йөрәк авыртулары басылган. Электрокардиограмма характерлы түгел. «Кайда күргән идем мин бу кызыл чалмалы кешене?» дип уйлады профессор. Һәм кинәт барысы да кылт итеп исенә төште. 1937 ел. Төн уртасы. Профессорны йокысыннан уятып, кара машинага утырттылар да алып киттеләр. Аннары менә шушы кызыл чалмалы кеше аңардан сорау алды. Ул чагында бу кеше булай ябык, чал түгел иде. Әмма авыр карашы, ачык көлемсерәве һич тә үзгәрмәгән. 3 айдан соң профессорны шәһәрдән бер кайда китмәскә дип кулыннан язу алып, төрмәдән чыгардылар. 2 ай үтәр-үтмәс яңадан килеп алдылар. Һәм ул кабат шул кызыл чалма алдына килеп басты. Инде дөнья белән бәхилләшергә туры килә дип торганда, профессорны кабат өенә кайтардылар. Шуннан соң инде аны бер вакытта да борчучы булмады. Кызыл чалмалы кешене дә ул артык күрмәде. Менә бүген күпме еллардан соң беренче очрашулары иде.
Профессор бер кулына сәгатен тотып, авыруның тамыр тибешен тикшерде. 120. Димәк, ул да таныган, борчыла. Тыныч булыгыз, диде профессор карап чыкканнан соң. Йөрәгегез таушала төшкән. Ләкин режим саклаганда, бу йөрәк белән торып була әле. Авыру бер сүз әйтмичә ачы итеп көлемсерәп куйды. Сезнең нервларыгыз какшаган. Шул нәрсә йөрәккә китереп суккан. Дәвалаганнан соң спазмлар үтәр. Бауырыгызны да дәваларга кирәк булыр. Профессор урыныннан торды. Авыру үзенең авыр карашын түшәмгә төбәгән килеш, миңа барыбер дигән шикелле хәрәкәтсез һәм сүзсез ятып калды. Бу кызыл чалмалы кеше белән көтмәгәндә очрашу профессорның кәефен китәрде. Дөрес, бүтәннәрнеке белән чагыштырганда, Әбүзәр абзыйның язмышы бик җиңел булды. Элек ул башкаларның гаебе бардыр, ә минем халык каршында, ил каршында бернинди гаебем юк дип уйлый иде. Күрәсең, шик төшкәндә, тикшергәч, аны артык бимазаламаганнар. Соңыннан социалистик законлыкны тупас бузу фактлары фаш ителгәч, ул үз язмышын үзе аңламый башлады. Меңләгән гаепсезләр башына яуган бәлә ничек итеп аны читләтеп үтеп китте икән. Бик борчылган кыяфәттә Алексей Лукич Михальчук күренде. Артык түзәрлегем калмады, диде ул. Тилертер хәлгә җиткерде мине бу Солтан Моратова. Төрле яктан талыйлар. Җитмәсә, телефоннан хатынны әрләп елаткан. Коридорга булса да салыйк, Әбүзәр Гиреевич. Соңгы 2-3 көн эчендә ул чыннан да шактый ябыккан иде. Күзләре тынычсыз, үзе кырынмаганда. Сез, Алексей Лукич, эткә сөяк ташлап кутылмакчы буласызмы? Мин мондый нәрсәгә бара алмыйм, диде профессор тыныч кына. Алексей Лукич әрнеп. Миндә бит кеше, минем дә нервларым бар. Минем дә вакытыннан элек инфаркт аласым килми, диде. Иртән иртүк шалтырата башлый да кичкә кадәр эзәрлекли. Иртәгә китерсен дип әйтәм. Ихтыярыгыз, диде профессор нык итеп. Әгәр сез иртәгә шире булмаган бер кешене больницага саласыз икән, берсе көнгә мин бу больницадан китәм. Чөнки мин авыруларны гына дәвалый алам. Алексей Лукич 2 кулы белән башын тотты. Ак чәчәкләр. Бишенче кисәк. Беренче бүлек. Ләкин алар Диләфрүз әйткән урамда очрашмадылар. Бар да көтелмәгәнчә килеп чыкты. Гөлшәһидә авылдан хат алды. Аның сөекле Сәхибҗамал җиңгәсе бик каты авырып киткән икән. Әллә нәрсә генә булды үземә. Врачларыбыз бер нәрсә дә таба алмыйлар. Әллә табып та әйтмиләр инде. Тамагыма аш бармый. Аз гына ашасам да кусам. Йөрергә дисәм, башым әйләнеп китә. Нәфисә Казанга барып зуррак врачларга күренергә киңәш итә. Больницага яткырык дип ничә әйтте инде, ятасым килми. Мин инде мөмкин булса сиңа гына күренер идем, Гөлшәһидә бәгърем, дип язган иде Сәхибҗамал җиңги. Икенче көнне үк Гөлшәһидә Алексей Лукичтан рөхсәт алып Акъярга очты. Аэродром 20-30 километр ераклыкта булганга, авылга караңгы төшкәч кенә барып керде. Сәхибҗамал җиңгәсенең караңгы тәрәзәсен бик озак какты. Больницага салганнардыр ахрысы, дип кире борылырга торганда гына өй эчендә ут кабынды. Гөлшәһидәне күргәч, Сәхибҗамал җиңги елый башлады, хәле начарланды. Гөлшәһидәнең йөрәге әрнеде. Ләкин ул үзенең борчылуын яшереп, җиңгәсенә дарулар бирде, аны юатты. Ул арада әллә кайдан гына ишетеп Нәфисә килеп җитте. Алар кеше якка чыгып, Гөлшәһидә белән пышылдашып кына бик озак сөйләштеләр. Иртән тагын бер карадылар да, Гөлшәһидә җиңгәсенең караваты янына утырып,
мөмкин кадәр йомшак тавыш белән дәшеп, аны Казанга алып китәчәген әйтте. Сәхибҗамал бик озак эндәшмәде. Аннары: «Үзең ничек кирәк дисәң, шулай эшлә инде. Ни генә булса да сиңа тапшырдым, җаным», диде. Авыл белән аэродром арасында машина йөрмәгәнгә кар чамасыз күп иде. Әхлетдин бабай аларны ат белән озатып куйды. Казанга килеп төшкәндә исә тамчылар шыбырдап тама иде. «Карале, Гөлшәһидә, бездә авылда чын кыш, монда яз җиткән инде», диде Сәхибҗамал җиңги хәлсез тавышы белән. Аның бу хәлсез тавышында яшерен әрнү сизелә иде. Дөрес, Сәхибҗамал җиңги елак хатыннар кебек бер туктаусыз уфылдамый, сукранмый, сыкранмый, һәм шуның белән Гөлшәһидәнең күңелендәге борчуны бермә-бер арттыра иде. Гел зарланып торучылар авыртынмаган чакларында да ах-ухтан башканы белмиләр. Алар шуңа күнеккән инде. Инде кайгысын кешегә күрсәтмичә, эчтән тыелып торган кешенең хәсрәте ихтыярсыздан тышка бәреп чыгып, кирфекләре селкенүендә яки тавышы калтырануында сизелеп китә икән. Димәк, аңа чыннан да авыр, чыннан да читен. Гөлшәһидә аны үз больницаларына урнаштырды. Маһирә ханымга Алексей Лукичка күрсәтте. Әбүзәр абзыйның өйдә булмавына бик борчылды. Ул Ленинградка терапевтлар конференциясенә киткән иде. Атна-ун көнсез кайтмастыр. Сәхибҗамалның ашказаны авырта иде. Бүген үк рентгенга күрсәтергә, кан анализларын ясарга булдылар. Ә төнлә сәгать 2ләрдә авыруның авызыннан бик каты кан киткән. Гөлшәһидә, ул бу була калса, миңа хәбәр итегез дип алдан әйтеп калдырганга, шунда ук аны алырга больница машинасы килде. Ишекне беренче дөбердәтүгә үк ул урыныннан торды. Чөнки каты борчылу сәбәпле ул йокылы-уяулы ята иде. Гөлшәһидә палатага килеп кергәндә, кан китүне туктатканнар иде. Авыруның йөзе кәгазь кебек ап-пак, күзләре йомык. Гөлшәһидә кулына кагылгач, Сәхибҗамал җиңги кирфекләрен әз генә кыймылдатып: «Гөлшәһидә җаным, синме бу? Үләм инде. Бәхил бул», диде. Гөлшәһидә юата башлады, ләкин бу файдасыз иде. Сәхибҗамал җиңги аны ишетми иде инде. Ике кулы белән ике чигәсен кысып, Гөлшәһидә ярым караңгы коридорга чыкты. Аргы баштан дежур врач белән хирург ашыгып киләләр иде. Гөлшәһидә аларга каршы атлады. «Авыруның хәле бик авыр, Гөлшәһидә Бәдриевна. Мин бер үзем хәл итә алмыйм. Тагын хирурглардан кемне булса чакыртыйк. Ихтимал, ашыгыч операция кирәк булыр», диде хирург. Телефон янына килеп баскач, Гөлшәһидә бер генә секундка икеләнеп калды. Төн уртасы узган. Кемгә шалтыратырга? Яңгурагамы? Ләкин кулы инде Әбүзәр абзыйларның телефон номерын җыя иде. «Мансур, синме бу?» «Гөлшәһидә, бездә бик авыр хәл. Больницага килә алмассыңмы?» «Машина җибәрегез», диде Мансур сораштырып та тормыйча. Трубканы куйгач кына нишләдем мин дигән шикелле, Гөлшәһидә иптәшләренә карап алды. Ярты сәгатьтә үтмәгәндер, Мансур килеп тә җитте. Гөлшәһидә аны түбәндә вестибюльдә каршы алды. Соңыннан ул һич тә хәтерли алмады. Алар ничек исәнләштеләр, бер-берсенә берәр сүз әйттеләрме, юкмы, өскә палатага ничек менделәр. Гөлшәһидә аны кулыннан тоткан иде бугай. Авыруны карагач, Мансур кискен рәвештә урыныннан торды һәм бер сүз әйтми ишеккә юнәлде. Башкалар да аның артыннан чыктылар. Авыруны хәзер хирургия бүлегенә күчерергә һәм кичекмәстән операция ясарга кирәк. Югыйсә соң булачак, диде Мансур кабинетка кергәч тә. Кардәшләре бармы? Гөлшәһидә сискәнеп китте. Күзләре зур булып ачылды. Мансурга текәлде. Миннән башка аның беркеме дә юк. Мансур бер адым алга атлап, Гөлшәһидәнең кулыннан тотты һәм шулай ук күзләрен зур итеп ачып аңа карады. Ул чагында сез хәл итәсез. Гөлшәһидә ике кулы белән яңагын кысты. Ул тәмам аптырап калган иде. Авыруның хәле начар. Операцияны күтәрә алмавы да ихтимал. Шулай да безнең ниндидер шансыбыз бар әле.
Ә болай ул таңга кадәр үк үләчәк. Уйлагыз, Гөлшәһидә. Гөлшәһидә Мансурның кулына кагылды. Ни булса да сиңа тапшырам. Ясагыз, диде. 1 сәгать, 2 сәгать, 3 сәгать үтте. Инде яктыра башлады. Яктырды. Гөлшәһидә әле операция бүлмәсе ишеге янына килде. Әле коридорда йөренде. Аннары кабинетка кереп, йөрәген кулы белән басып утырды. Күз алдыннан акъяр китмәде. Әнә Сәхип Җамал җиңгәсе бала итәкле күлмәген җилфердәтеп, табын әзерләп йөри. Кайнар мич алдында коймак пешерә. Бу кадәр яхшылыгыңны җиңгәм ничек кайтарырмын, диде Гөлшәһидә аңа еш кына. Менә ул аны пычак астына салырга риза булды. Шулмы яхшылыгы? Нинди зур җаваплылыкны үз өстенә алды ул. Әгәр ул чагында Гөлшәһидә монда бер генә көндә калмаячак, китәчәк. Кая булса бик еракка китәчәк. Кайтмаска. Гөлшәһидә Бәдриевна бетерделәр, диде ашыгып килеп кергән сестра. Гөлшәһидә тиз генә операционныйга таба йөгерде. Санитаркалар йомшак тәгәрмәчле агырбага салган авыруны коридорга алып чыкканнар иде инде. Гөлшәһидә аларга иярде. Менә шулай булды аларның очрашулары. Аннары Мансур авыруны карарга килеп йөри башлады. Сәхип Җамал җиңгинең гомере кыл өстендә торганда, операциядән соң беренче көннәрдә алар аз сөйләштеләр. Эчке киеренкелек икесендә богаулаган иде кебек. Аннары авыру күзен ачып, аның терелүенә шик калмагач, аларның күңелләре дә ачылып китте. Бер көнне авыруны караганнан соң, кабинетта икәү генә утырган чагында, Гөлшәһидә күңелен эшкәреп китеп, Мансурның агара башлаган чәчләренә кулы белән кагылды. Мин сиңа ничек рәхмәт укырга да белмим, Мансур, диде. Шул көнне Мансур аны беренче тапкыр өенә озата барды. Тыкрыкларда ике яклап кар көртләре өелгән. Урамның теге ягыннан баручыларның бүрекләре генә күренә иде. Алдарак бер төркем яшьләр бара. Алар бер-берсен карга төртеп йыгарга җай гына эзлиләр. Берсен шәп иттереп йыгып салсалар, калганнары урам яңгыратып шаркылдашып көләләр. Гөлшәһидәнең дә бер юләрләнеп аласы килә. Ләкин бу килешми инде. Әрләүче, тоючы булганга түгел. Күрәсең, һәр юләрлекнең үз вакыты бар. 16да, 17дә бик җиңел эшләнә торган эшләр 20дә кыенлаша. Ә инде 27не узгач, бүген әзрәк суытып җибәргәнгә, кояшлы һавадан вак-вак энҗе кебек ак кар чаткылары коела. Әйе, яумый, ә коела иде. Ак кар энҗеләре кешеләрнең бүрекләренә, эшләпәләренә, яулыкларына, якаларына кунып, тротуарларга ятып кояш нурында җем-җем уйныйлар. Гөлшәһидә күз кырые белән карап ала. Мансурның якасында да шундый ак энҗеләр җемелди. Нәрсә турында сөйләштеләр алар? Төрлесе булды. Ләкин икесе дә күңел кылларына кагылудан сакланалар иде бугай. Әйтерсең, алар арасында җимерелергә тиеш булып та әле һаман җимерелми калган тагын ниндидер бер киртә бар иде. Менә мин шушы йортта торам, диде Гөлшәһидә ниһаять. Әйе, Мансур аның бу йортта торганын белә. Бу йортның тәрәзәсе төбенә ул бер генә килмәде. Гөлшәһидә кулын сузды. Караңгы булса, диде ул шаян елмаеп, мин синең белән тагын бераз сөйләшеп торыр идем әле. Ә көндез һәр тәрәзәдән күзәтәләр. Хуш. Тагын бер тапкыр хуш дип Мансурның кулын кыскач, Гөлшәһидә капкадан ашыгып кереп китте. Ләкин көндез дә ярым караңгы текә баскычтан менгәндә, тыны кысылып, хәлсезләнеп, стенага сөялде. Дөресрәге, ул баядан бирле күңелендәге хисләр ташкынына чыдарлык тәкате калмаганлыгын сизә иде. Ак чәчәкләр.
Икенче бүлек. Мин сезгә аңлаткан идем инде, Гөлшәһидә Бәдриевна. Сметада каралмагач акчасы да юганың. Алексей Лукич бимазалаучы чебенне куган кебек кулын селкеп алды. Гөлшәһидә чигенмәде. Бу әле җавап түгел, Алексей Лукич. Акчаны табарга була. Кайдан табарга? Кем аны безгә әзерләп куйган? Финанс дисциплинасын бозган өчен яңадан җавапка тартыласым килми, чөнки бер татыдым инде. Менә монда. Ул кулы белән муенына сугып алды. Бигайбә. Тиешле оешмалардан сырык, аңлатыйк. Нигә миңа мәшәкать өстисез, нигә мине аптыратасыз дигән шикелле Алексей Лукич Гөлшәһидәгә шелтә белән карап алды. Аннары ачыктан-ачык кистереп әйтеп куйды. Менә шул, бутамагыз мине, Гөлшәһидә Бәдриевна. Булай да минем башым каткан. Әгәр ул каһәр урган ялкынлы фотометр сезгә бик кирәк икән, рәхим итеп үзегез эзләгез. Миңа түгел, авыруларга кирәк ул, Алексей Лукич. Бетте. Алексей Лукич ушы белән өстәргә сугып алды. Юкны бушка бушатып вакыт уздырмыйк. Минем дә эшем муеннан, сезне дә авыруларыгыз көтә. Парторгта булгач, мәсьәләгә җитдирәк каравыгызны үтенәм. Әле моннан 3-4 кенә көн элек Гөлшәһидәне партбюро составына кертеп, секретарь итеп сайладылар. Ул күпме генә каршы килеп караса да тыңламадылар. Элекке секретарьне икенче бер больницага яңа эшкә күчергәннәр иде. Алексей Лукич белән эш чыкмасына тәмам ышангач, Гөлшәһидә шәһәр сәламәтлек саклау бүлегенә барырга булды. Хәзер аның күңеле шактый тыныч иде. Мансур белән еш очрашалар. Кинога да баргаладылар. Сәхибҗамал җиңгәсе терелеп килә, утырып тора башлады. Тиздән йөрергә дә рөхсәт итәрләр. Үз авырулары арасында да Гөлшәһидәнең абруе көннән-көн үсә иде. Сәләхләр, Клавдия Сергеевналар тынып калдылар. Дөрес, алар белән бәрелеш әле бетмәгән. Гөлшәһидә моны аларның усал күз карашларыннан ачык сизә иде. Шулай да алар аны куркыта алмыйлар инде. Ә мондый күңел күтәренке чакта Гөлшәһидәне гади эш кенә канәгатьләндерә алмый иде. Аңа зур эшләр кирәк иде. Булай да ул шактый йомылып ятты бит. Ишеттем, дип аяк өсте торып каршы алды аны Тютеев. Җәмәгать эшләрен әйбәт кенә алып барасыз икән, газетада мактаган иде җәмәгать поликлиникагызның эшен. Рәхим итегез, утырыгыз. Мин сезнең парторг буласыгызны да әллә кайчан алдан күрдем. Казанга күченгәндә Гөлшәһидә Тютеев янына бер кагылган иде инде. Ул чагында Тютеевның башы авырта, пирамидон эчәргә су эзли, чырае караңгы иде. Бүген ул ачык чырайлы. Гөлшәһидә Тютеев турында бик күп зар ишеткән булса да, эченнән шикләнеп куйды. Бәлки, алай юк түгелдер, бәлки үзгәргәндер. Кеше үзгәрми тормый бит. Мин сезнең янга бик зур үтенеч белән килдем әле, Шагали Галиевич. Булдырып була торгандай булса, рәхим итегез. Гөлшәһидә ялкынлы фотометр турында сөйләп бирде. Нәрсә фото дидегезме әле? Дип кайтарып сорады Тютеев. Врачлар өчен фото түгәрәк оештырып җибәрергә уйлыйсызмы? Мондый мәсьәлә буенча местком белән сөйләшү яхшы булыр иде, Гөлшәһидә сеңел. Тютеев хәтта үзенең белмәвен яшереп тә маташмый иде. Гөлшәһидәнең кабат-кабат төшендерүләре дә ярдәм итмәде. Шуңа күрә Тютеев яныннан чыккач, Гөлшәһидәнең көләсе килде. Ләкин бу көлке түгел иде. Медицина учреждениесында бюрократлык үтә ямьсез эш. Мондагы кечкенә генә гамьсезлекнең дә кемнең булса йөрәгенә салкын без булып барып кадалуы, кайберсенең хәтта гомерен кисүе дә мөмкин. Аннары бу фотометр, ул бит медикларның эшен җиңеләйтеп кенә калмый, ул аларга дөрес диагноз куярга булыша. Ә дөрес диагноз, дөрес дәвалау дигән сүз. Ягъни ахыр чиктә кешенең гомерен саклап калу дигән сүз. Билгеле, ялкынлы фотометр хәзерге медицинаның соңгы сүзе түгел, ләкин Гөлшәһидә үзе дә аны беренче адым дип кенә карый әле. Ул Мәскәүдә медицина җиһазлары күргәзмәсенә куелган барлык яңа аппаратларны һәм приборларны үз больницаларында булдырырга хыяллана иде. Алар күргәзмәгә куяр өчен генә эшләнмәгәннәр лабаса.
Хәзер яңа техника заманында больницалар искереп беткән приборлар белән генә эш итә алмый. Монысы инде медицинаны белмәгән кешеләр өчен дә абачык. Аннары больницалардагы тыгызлык, авыруларның больницага керергә чират торулары. Теләсә генә нинди авыруны да вакытында дәваларга кирәк. Монысы да һәркемгә билгеле. Ләкин шуңа да карамастан авыруга 1 айдан, 2 айдан килегез дип әйтергә туры килә. Башка больницаларның хәлләре беркадәр җиңелрәк. Ә Гөлшәһидәләрнең больницасы, гомуми республика больницасы булганга аеруча кысан. Әллә кайдан районнан 1000 бәлә белән килгән авыруны ничек бурып кайтарасың? Аның авыруы булай да сузылган була. Алып коридорга салырга туры килә. Шуларның барысы турында да Гөлшәһидә Тютеевка ипләп сөйләргә дип барган иде, һәм сөйләми чыкты. Инде нишләргә? Килешергәме? Тагын берничә көн уйланып йөргәч, Гөлшәһидә горкомга барырга булды. Горком секретарен ул белә иде. Съездда бергә булдылар. Гөлшәһидә аның белән озак сөйләшеп утырды. Күңелендәге уйларын, хыялларын, пошынуларын аңа ачып салды. Партия эшендә тәҗрибәсезлеген әйтте. Ихтимал, шуңа күрәдер күп кенә мәсьәләләрне бер генә яклы күтәреп, дәүләтчә эш итә белми торганмындыр диде. Моңа каршы горком секретаре елмайды да, «Ә мин партия эшен бик шәп белә идем дип уйлыйсызмы?» дип сорады. «Мин гади инженер идем, цех башлыгы булып эшли идем. Менә тоттылар да партия эшенә күчерделәр. Безнең партияның көче дә шунда. Һәр коммунист җитәкче була ала һәм гомуми эшкә яңа бер көч өсти, киңлек кертә. Тик вакланмаска, алда торган максатны ачык күрергә, шуңа туры барырга гына кирәк». Гөлшәһидә башын чайкады. «Нигә?» дип сорады горком секретаре. «Киңәшләрем бик шәп булгангамы?» «Акыл сату чире бетмәгән шул әле бездә». Горком секретаре Гөлшәһидәдән күп булса 5-6 яшькә олы. Ә үз тиңең белән һәм бер теләктә булган кеше белән сөйләшүе дә ансатрак. Гөлшәһидә Алексей Лукич белән бәхәссен, Тютеев белән очрашуын, аларның карашларын әйтте. Бәлки, шунда аңа туктап торырга кирәк булгандыр. Ләкин секретарьның якты чырайын һәм игътибар белән тыңлап утыруын күрү аңа дәрт бирде. Ул инде ялкынлы фотометр белән генә шикләнеп калмыйча, җәмәгать поликлиникасы турында да, үз больницаларының кысанлыгы турында да, хәтта сәламәтлек саклау университетлары турында да сөйләп китте. Ул илһамланган, йөзе чак кына кызарган иде. Ул секретарьның күзләре кысыла төшүен, үзенә ерактан сынап карап утыруын сизми иде. Ниһаять, ул үзенең чамасыз озын сөйләвен аңлап, оялып, «Гафу итегез, мин артык җәелеп киттем. Никадәр вакытыгызны алдым», диде. Икенче көнне Гөлшәһидә горком секретаре янында булуын, горком бюросына баш врачның докладын кую ихтималларын әйткәч, Алексей Лукич аптырап калды. «Горком бюросының нәрсә икәнен беләм. Сез минем башымны ашарга булгансыз, акылсыз хатын!» дип кычкырды ул. «Алексей Лукич, зинһар, тыныч булыгыз», диде Гөлшәһидә. «Ә кем тынычлыкны бозучы? Барыбызга да ярый иде. Бер сезгә генә ярамый!» Алексей Лукич кулларын кая куярга белмичә арлы-бирле йөренә башлады. Гөлшәһидәнең аз гына көлемсери төшеп утыруы аның тагын да ныграк ачуын чыгарды. Шундый җенне больницага алган өчен Әбүзәр абзыйны да, Вера Павловнаны да эшеннән пыр туздырып ташлады. Аннары Гөлшәһидәне бер үзен калдырып чыгып ук китте һәм яңадан кабинетына әйләнеп кермәде. Ә икенче көнне ул үзе Гөлшәһидәне эзләп тапты да больницаны карап чыгарга чакырды. Элек Гөлшәһидә ничектер күреп бетерми идеме, больница аңа ярыйсы төзек булып тоела торган иде. Җентекләп карый башлагач, аның шактый тузганлыгы, палаталарның, кабинетларның җайсызлыгы, җиһазларның искергәнлеге аеруча күзгә ташланды. Әллә кайчан кайткан аппаратлар да куярга урын булмау сәбәпле еллар буе складта тузанга батып яталар икән. Яңадан кабинетка әйләнеп кергәч, Алексей Лукич быелга билгеләнгән сметаны тартып чыгарды. Андагы ремонтка дигән сумманы күрсәтте. Ул акча түшәм стеналарны бер кат буяп чыгарга да җитми иде. «Хәзер күрдегезме инде чын хәлне?» диде ул ике кулы белән башын кысып. «Кем моның очына чыга ала?» «Сез»,
диде Гөлшәһидә тыныч кына. Алексей Лукич кулын гына селекте. Аннары тәрәзәдән больницаның уң канаты салынырга тиеш булган урынга карап тора башлады. Гөлшәһидә моны күреп, елмаеп, «Дөрес уйлыйсыз, Алексей Лукич. Уң канатны салдырмый торып, мәсьәләне хәл итә алмабыз», диде. Баш врач хәтта сызгырып җибәрде. «Сезнең хыялыгыз, ай, шәп оча, Гөлшәһидә Бәдриевна», диде ул бу юлы артык ачуланмыйча. «Алы булып җитмәгән иде, гөлен даулыйсыз. Ләкин сез үзегезне авылда дип уйламагыз. Монда шәһәр, шәһәрнең 40 больницасы. Барысына да шундый суммалар җибәрергә дәүләтнең әндри казнасы юк. Мине сметада 100 сум артык сораган өчен дә ел сайын әрлиләр». Алексей Лукичның бүгенге тоны ярыйсы иде. Бүген инде ул күтәрелеп бәрелми, тоткан җиреннән сындырмый, бары тик үзен аклый торган дәлилләр генә эзли иде. Булай булгач, инде сөйләшеп була. Кичә пар тузып чыгып киткәч, моннан соң сөйләшеп тә тормас дип уйлаган иде Гөлшәһидә. Әрләүчеләр бу юлы да табылар, Алексей Лукич. Ләкин избат итәргә кирәк. Әгәр без үзебез моны эшләмәсәк, безгә читтән килеп эшләп бирмәсләр? Әбүзәр Гиреевич депутат чакта уң канат артыннан аз йөрмәде, диде Алексей Лукич үз алдына уйлангандай. Проектында төзеткән идек. Кайда ул проект? Дип тиз генә сорады Гөлшәһидә. Кайда булсын? Архивта ята. Гөлшәһидә ул проектны шул ук көнне эзләтеп таптырды да, кич буе җентекләп карап утырды. Проект искергән иде. Гөлшәһидә үз фикерен баш врачка да әйтте. Яңасы кирәк. Хәзерге заман таләпләренә җавап бирә торганы диде. Шунда ук бу проектны ничек күз алдына китерүе турында да сөйләп китте. Михальчук аны тыңлады да башын селекте. Карап торам да сезгә, Гөлшәһидә Бәдриевна, исем китә. Бер ялкынлы фотометрдан башлаган идегез, инде яңа корпус давай. Карагыз аны. Бу ялкында үзегез көймәгез. Бу эшләрне башкарып чыгар өчен минем көюем генә кирәк булса, Алексей Лукич, аның өчен борчылмагыз. Гөлшәһидәнең күз карашында шаянлык һәм ашкыну бөркелә иде. Мин олырак кеше. Минем бурычым сезне кисәтү, диде Алексей Лукич хәтере кала төшеп. Ел башланганнан соң берәү дә безгә яңа корпус салырга акча бирмәячәк. Мондый эшләр алай ансат кына эшләнми. Без моны фәкать ерак перспектива итеп кенә куя алабыз. Юк, Алексей Лукич, ерак перспектива өр яңа больница. Уң канатны безгә быел җәй көне салдыра башларга кирәк. Бераз хәйләләрбез, акчаны капиталь ремонтка дип сорарбыз. Капиталь ремонтка шәһәр советының акчасы бар? Мин инде белешкәләдем ул турыда. Юк, бу минем башыма сыя торган эш түгел, диде Алексей Лукич кулын селтәп. Гөлшәһидә профессор белән дә, бюро членнары һәм врачлар белән дә киңәште. Барысы да тыштан булса да бик хуп күрделәр. Гөлшәһидә горком секретаре янына тагын бер кирип чыгарга рөхсәт сорады. Үзегез мине дәртләндердегез, диде ул шаяланып. Инде мин сезгә тынгылык бирмим. Икенче көнне Мансур Гөлшәһидәне горкомга кадәр озата барды. Акъярда безнең больницаның ат караучысы да, кучеры да, завхозы да булып эшләүче Әхлетдин бабаебыз бар, диде Гөлшәһидә Мансурга таба борылып. Шул миңа әйтә торган иде. Барысын бер юлы эшлим дигән берәү булган. Ул да ярылып үлгән. Монда мин чыннан да ярылып үләрмен ахрысы. Барысына тотынам, тыючым юк. Тик Алексей Лукич кына кайчакта чабудан тарткалый. Горкомдагы сөйләшүләрнең нәтиҗәсе шул булды. Горком секретаре шушы берничә көн эчендә үзе больницага килергә булды. Иртәнге летучка вакытында Гөлшәһидә бу хәбәрне Алексей Лукичка әйтте. Күрәсең, бу хатын шаулар да туктар дип уйлаган булган. Яңа хәбәргә ни дияргә дә белмәде. Аннары барлык санитаркаларны, больница эшчеләрен җыеп, бөтен җирдә тәртип, чисталык урнаштырырга каты буйрык бирде. Өенә ул кунарга гына кайта башлады, ябыгы бетте. Ләкин горком секретаре килгән көнгә больница ялт иткән иде. Тик коридорлардагы авыруларны гына кая урнаштырырга белмәделәр.
Горком секретаре бер үзе генә түгел, аның белән бергә министрлар советы председателе урынбасары, сәламәтлек саклау министры һәм шәһәр советы председателе дә бар иде. Бу хәтле зур делегацияне күргәч, Алексей Лукич ике кулы белән башына ябышты. Аннары, күрәсең, хатын-кыз алдында оят булып китте. Озын буен селкетеп, кунакларны каршы алырга чыкты. Әле коридор буйлап килгәндә үк Совмин председателенең урынбасары стенадагы кара пыялалы латин язуларына игътибар итеп, «Бу язулар кайсы дәүләт телендә?» дип сорады. «Ничек кайсы дәүләт телендә?» диде аңламыйча Алексей Лукич. «Татар телендә?» «Монда татарча укый белешегез бармы соң? 1939 елда ук гамәлдән чыккан латин хәрефләрен алмаштырмагансыз. Димәк, шул заманнардан бирле монда начальство булганы юк», диде горком секретаре. 2 сәгать буе алар больницаны карап йөрделәр. Урамга чыгып, уң канат урынында карадылар. «Һәр вакыт шулай кысынкы яшисезме?» дип сорады горком секретаре. «Хәзер әле авыруларның азрак чагы, кайчак коридорларга да сыйдырып бетереп булмый. Бигрәк тә берәр эпидемия фәлән башланса». Саубуллашкан чагында секретарь йомгак ясап, «Горком бюросында, Алексей Лукич, сезнең докладыгызны тыңларбыз. Шулай бит, Рабига ханым? Карарны да шунда кабул итәрбез». Министрдан башка кунаклар кайтып китте. Рабига ханым больницаның барлык врачларын җыйды. Алексей Лукичны яхшы ук пешереп алды. Аннары киңәшләрен бирде. «Һай Аллакаем!» диде Алексей Лукич министрны озаткач. «Шундый югары кешеләрнең элек тә килгәләгәннәре бар иде. Мондый чакта хәлгә кергән булалар, ә соңыннан шелтә шәпәп кайтаралар». Ак чәчәкләр. Өченче бүлек. Эштән соң алар баш врач кабинетында партбюро утырышына җыелдылар. Көн тәртибендә бер зур мәсьәлә – больницага капиталь ремонт ясау һәм аның уң канатын салдыру иде. Бу мәсьәләне бюрога куюдан максат, диде Гөлшәһидә шактый дулкынланып, информация өчен генә түгел. Зур эш башкарырга җыенуыбызны, аның никадәр җаваплы икәнен сөйләп тормыйм. Бу һәркемгә ачык. Шулай ук больница персоналының иң беренче бурычы авыруларны дәвалау икәне дә барыбызга да билгеле. Ләкин шулай булса да партуешма бөтен эшне баш врачка гына йөкләп, үзе ремонт эшләреннән читтә кала алмый. Менә шул турыда иптәшләр фикер алышык. Бюрода 5 кеше иде. 3-се хатын-кыз, 2-се ир. Арада иң яше Гөлшәһидә үзе. Алексей Лукич сөйләгән чагында ул бюро членнарын күзәтеп утырды. Элек-электән Гөлшәһидәне яратып бетермәгән местком председателе кыска ак чәчле, юан гәүдәле Клавдия Сергеевна каядыр читкә карап утыра. Физиотерапия кабинеты мөдире Сания Сәйфетханова, урта яшьләрдәге чандыр гына хатын, авызын ача төшеп чын ихластан тыңлый. Уң яңагында тирән яра эзе беленеп торган дәвалаучы врач Юрий Львович башын ие баска караган. Гөлшәһидә секретарь итеп сайланганнан соң бу чынлап торып зур мәсьәлә каралган беренче бюро утырышы иде. Алексей Лукич һәм Клавдия Сергеевна белән әзрәк шәкәләшүләрне искә алмаганда, Гөлшәһидә бюро членнарының берсенең дә диярлек чын йөзләрен белми иде. Нинди мәсьәләдә кайсына таяну парторг өчен аерата мөһим нәрсә бит. Бигрәк тә Гөлшәһидә кебек яшь һәм коллектив эчендә кайнап өлгермәгән яңа кешегә. Ләкин кайчак кешеләр зур мәсьәләләрне хәл иткәндә түгел, бәлки 2-нче, 3-нче дәрәҗәдәге вак мәсьәләләрдә үзләрен тизрәк ачып салалар. Бу юлы да шуңа охшашлы хәл булып алды. Капиталь ремонт турында сүз барганда, барысы да акыллы, принципиаль һәм эшлекле чыгышлар ясадылар. Бик күп тәкъдимнәр керттеләр. Гөлшәһидә моңа бик куанды.
Шушы тәкъдимнәр нигезендә партбюроның һәм парт-тыйышманың эш планын төзү кыен түгел иде. Ул бүген иртәгә нәрсә эшләргә тиешлеген ачыграк күрә башлады. Бу зур мәсьәлә каралып беткәннән соң, Гөлшәһидә бюро членнары белән бер күңелсез эш буенча киңәшеп аласы барлыгын әйтте. Сез инде, иптәшләр, палата сестрасы Лена Скворцованың аяныч хәлен беләсез. Ул чыннан да поезд астына ташланырга теләгән. Бары тик очраклык аркасында гына исән калган. Мин аның белән сөйләштем. Саматов аны өйләнәм дип алдаган. Хәзер Саматов бала миннән түгел дип баш тарта. Кызны куркыта, яный. Үзегез беләсез, Саматов партия члены түгел. Мин бу мәсьәләне местком карасын дигән идем. Менә Клавдия Сергеевна каршы килә. Киләм шул, дип бүлдерде местком председателе. Чөнки бу мәсьәләдә мин синнән күбрәк беләм. Ирләр алар ни кыланмас, хатын-кыз үзе итәген җыя белергә тиеш. Клавдия Сергеевна, Лена бөтенләй яшь бит. Ул Саматовка ышанган, диде Гөлшәһидә. Башта гафу итегез, хи-хи-ми-хи, аннары жалоба, дип ирләрчә калын тавыш белән гөрли бирде Клавдия Сергеевна. Аларны якларга түгел, кычыткан себеркесе белән кыздырырга кирәк. Сания Сәйфетханова да шул ук фикерне кабатлады. Без врачның авторитетын төшерә алмыйбыз. Монда төптән карасак, сүз бер Саматов турында гына бармый. Барыбызның да өстенә тап төшәр. Әнә врачлар нинди, менә врачлар нинди дип гайбәт китәр. Гөлшәһидә баш врачка карады. Алексей Лукич Михальчук сүзен урабрак башлады. Бик күңелсез хәл булган янәсе, киләчәктә мондый нәрсәләргә юл куймаска кирәк диде. Әмма ахыр сүзен ул да больницаның яманатын чыгармыйк дип бетерде. Аннары бераз уйлап торгач өстәде. Бу юлы административ чараларда җитеп торыр, шелтә бирермен, диде. Без бит инде аны болай да эшендә түбән әйттек. Кешене гел тукмаклап торып та булмый. Бу ничек була инде, иптәшләр? Диде Гөлшәһидә бөтенләй аптырап. Без көн сайын коммунизм төзүченең мораль йөзе турында сөйлибез. Шул турыда плакатлар эләбез, лозунглар язабыз, түгәрәкләрдә өйрәнәбез. Ә конкрет фактка килгәндә, кеше өчен көрәшүдән баш тартабыз. Яңа, яхшы чиста кешеләр күктән төшмәячәк ич. Фаҗигагә очраган япь-яшь кызны авыр хәлендә бер үзен калдырабызмы? Аның туачак баласының язмышы безне борчырга тиеш түгелме? Ниһаять, Саматов үзе дә бөтенләй бозылып бетмәгәндер дип уйлыйм. Аны колагыннан тартып булса да сазлыктан чыгарырга кирәк. Колагы авыртыр дип кызганып тормыйк. Никадәр катырак авыртса, шул кадәр файдалырак булыр. Врачлар арасындагы иптәшлек хисендә миңа калса хата аңлаучылар бар. Без врачның авторитетын төшерә алмыйбыз дип кырт кисү, бу минемчә дус-иш арасындагы мөнәсәбәтне бузарга теләмәү генә. Шын партиячел принцип түгел. Моннан әшнәрек исе килә. Моңарча эндәшми утырган Юрий Львович көтмәгәндә Гөлшәһидәне яклап чыкты. Бик дөрес, диде ул. Ихтимал, Сәләх Саматов мәсьәләсен моннан берничә ел элек Гөлшәһидә Бәдриевна әйткәнчә каты итеп куярга кирәк булгандыр. Ул чакта да больницаның яманатын чыгармыйк дип, врач авторитетын төшермик дип мәсьәләне йомып калдырдык. Һәм күрәсез, Саматовка аю хезмәте күрсәткәнбез. Сез, Клавдия Сергеевна, ул чакта да Саматовны айыруша тырышып якладыгыз. Минем хәтеремдә, сез әле мин аның өчен җавап бирәм дип тә әйткән идегез. Без коммунисттан җавап сорарга хаклы. Дөрес түгел, дип кычкырды Клавдия Сергеевна. Мин алай дип әйтмәдем. Мин аңа ышанам дидем. Без кешегә ышанырга тиешбез. Коммунистлар теләсә кемгә ышанырга тиеш түгел, Клавдия Сергеевна, диде Юрий Львович. Саматовның бузыклыгына инде без гаепле булып чыктыкмыни? Дип эләктереп алды Сания Сәйфетханова. Юрий Львович, сез һәр вакыт ни дә булса уйлап чыгарасыз. Ул тумыштан местком линиясенә каршы, дип ялгады Клавдия Сергеевна. Кадерле Клавдия Сергеевна, месткомның махсус линиясе юк. Без барыбыз да бер юлдан, партия юлыннан барабыз, диде Юрий Львович тыныч кына. Менә кемне секретарь итеп сайлыйсы калган дип уйлады Гөлшәһидә. Яңадан баш врач сөйли башлады. Мин Саматовны иртәгә үк чакырып, аңа үз теләге белән бездән китәргә кушармын, диде ул кинәт сәер карар тәкъдим итеп.
Больницаның даны белән без шаяра алмыйбыз. Горком бюросында зур сөйләшү булыр алдыннан бигрәк тә. Мин үзем бик үк ышанып бетмәсәм дә, ихтимал, икенче канатны салу мәсьәләсе дә торган ноктадан кузгалыр. Аннары безнең күп кенә врачларга исем бирү мәсьәләсе дә күздә тотыла. Бер юньсез аркасында шуларны барысында куркыныч астына куюдан мәгънә бармы? Мин үз тәҗрибәмнән беләм, әгәр берәр ЧП булса, безгә бер юлы аркан борылачаклар. Димәк, бүрене көтүгә җибәрәбез дә, шуның белән тынычланабыз, диде Юрий Львович ачы көлемсерәп. Аңа каршы тагын өчәүләшеп әйтә башлаганнар иде, Гөлшәһидә туктатты. Бу инде иптәшләр талашка әйләнә башлады. Горкомда да, министрлар советында да, шәһәр советында да акыллы кешеләр утыра. Ремонт мәсьәләсенә моның зыяны тимәс. Кайбер кешеләр исем алмый кала икән, анысы әллә ни түгел. Яңадан Гөлшәһидәгә каршы әйтүче кеше булмады. Ләкин һәркем үз фикерендә калганлыгы ачык иде. Гөлшәһидә бик нык күңелсезләнде. Юрий Львович, диде ул бюро беткәч, иң актыктан кузгалган врачка. Ни өчен мондый каршылык килеп чыкты әле? Зур, җаваплы, мөһим мәсьәлә турында сүз барганда, без барыбыз да бердәм идек. 5 минутлык мәсьәләдә 2 сәгать талашып бер фикергә килә алмадык. Аңламыйм мин моны. Сез монда яшь кеше әле, Гөлшәһидә Бәдриевна. Шуңа күрә боз астындагы дулкыннарны күреп бетермисез. Мин элек тә бюро составында идем. Мин аларның каннарына күп тоз салдым. Мине дә җитәрлек кайызладылар. Элекке бюро баш врач ни әйтсә, гел шуны раслый торган иде. Алексей Лукич үзе шуны таләп итә иде. Бүген мин әле исем китеп утырдым. Ул бюрода булай гына сөйләшми торган иде. Сез аңа ничектер тәэсир иткәнсез дип әйтимме? Аннары исемнәр турында. Мин 20 ел эшлим. Ләкин минем исемем дә, наградаларым да юк. Алексей Лукичка ләббәйкә дип торучылар күптән исемле булып беттеләр. Икенче көнне Сәләх Гөлшәһидәгә бүре кебек карап исәндәшмичә узып китте. Димәк, аңа җиткергәннәр. Кичкә таба Гөлшәһидә Сәләхнең үз теләге белән больницадан китәргә йөрүен белде. Приказ да бар икән. Шуннан ул туп-туры баш врач янына китте. Керүе булды, суыны бетмәгән нәфрәтенең бөтен ярсу көче белән: Алексей Лукич, Саматовка бөтен коллектив алдында намус суды ясарга кирәк. Аны булай гына чыгарып җибәрергә ярамый, диде. Утырыгыз әле башта, диде Алексей Лукич. Мин хатын-кызның темпераментлы булуын мәҗлестә генә яратам. Кеше язмышын хәл иткәндә, темперамент начар киңәшче. Мин приказ бар дип ишеттем. Бар шундый боерык. Ләкин хикмәт анда түгел. Партоешма секретарының беренче эше, минемчә, коллективның гомуми интересын кайгырту. Саматовлар килерләр дә, китәрләр дә. Коллективка эшләргә кирәк. Гызыгысыз, шаушусыз. Өйөрмә эчендә рәтле эш эшләп булмый. Сабыр итегез, миңа әйтеп бетерергә рөхсәт итегез. Мин сездән олырак. Беләм, сез яшь кеше, энергиягезне кая куярга белмисез. Һәр начарлыкка каршы сездә табигый рәвештә каты нәфрәт туа. Безнең дә кайчандыр шундый пак чагыбыз бар иде. Яшьлек сафлыкны, чисталыкны ярата. Чөнки үзенең күңеленә кер кунмаган. Соңыннан кешенең күп нәрсәгә исе китми. Чөнки ул үзенең дә актан ак, пактан пак түгеллеген аңлый башлый. Гафу итегез, Алексей Лукич, мин моны аңламыйм. Аңларга теләмим дә. Шул чакта ишек шакыдылар. Гөлшәһидә Бәдриевна яңа авыру китерделәр. Гөлшәһидә сестра артыннан йөгереп чыгып, өскә бүлеккә күтәрелде. Авыруны караватка салганнар, кислород иснәтәләр иде. Гөлшәһидә аның кулын тотты. Тамыр тибеше беленми иде. Йөрәген тыңлап карады, авыру хырылдап сулыш алганлыктан берни ишетеп булмый. Үпкәләре гыжлый, сорауларга җавап бирми. Иреннәре күгәргән. Кислород иснәткәннән соң бераз тынып торган иде, яңадан сузып-сузып ыңгыраша башлады. Һаваны авызын ачып, йотып-йотып сулый. Пневмонияның авыр формасы. Башын бераз күтәрә төшегез,
диде Гөлшәһидә сестраларга. Аякларына, кулларына грелкалар. Диләфрүз, кардиамин. Хәзер үк лейкоцитоз алсыннар. Язып куяр өчен авыруның тарихын кулына алгач, Гөлшәһидә аның фамилиясына күз төшерде. Солтанмуратова Бану. 45 яшь. Ак чәчәкләр. Дүртенче бүлек. Диләфрүз бүген больницага үзенең иң яхшы киемнәрен киенеп килде. Дөрес, ак халат астыннан күлмәге күренмәсә дә, эчке куаныштан балкыган йөзе аның бүген айрата бәхетле көне икәнен кычкырып тора иде. Ул бүген йөрми, оча, нур чәчә иде. Соң шулай булмыйча, инде үлә, инде актык сулышын ала дип торган юматшасы бүген терелеп больницадан чыга. Сәгать 3ләрдә Диләфрүз аны алырга барырга тиеш. Вакыт бик әкрен үтә. Диләфрүз бер генә минутка уйга калып, башын тәрәзәгә таба борды. Урамда якты. Зәп-зәңгәр күк фонында шәрә агачлар башындагы былтырдан калган карга оялары ап-ачык күренәләр. Тиздән Диләфрүзнең дә үз оясы булыр. Шушы татлыдан татлы уйлардан аның йөрәге сулкылдап тибә башлады. Уйлары юматша янына очты. Нишли икән ул хәзер? Әллә ул да тәрәзәдән карап, чыгар минутларын санап утыра микән? Диләфрүзне сагына микән? Кичә алар ял бүлмәсендә бик озак утырдылар. Китмә, тагын берничә минут кына утыр, диде юматша аны 2 сәгать янында тотты. Төштән соң Диләфрүз Гөлшәһидә янына кереп, бүген алданрак кайтып китергә рөхсәт сорады. Гөлшәһидә аңа күзен тутырып карап алды. Бу инде элекке бер катлы кыз түгел. Күзләре шул ук, иреннәре шул ук, әмма йөзенең кай җирләрендәдер кырыс сызыклар барлыкка килгән. Авыр һәм җитди сынауларны үткән кешенең йөзе генә шундый була. «Чыгам әллә?» дип сорады Гөлшәһидә. Диләфрүз сөенечен күзләреннән түкмәс өчен дигәндәй кирпекләрен түбән төшереп, башын каккалап алды. «Бар, җаным», диде Гөлшәһидә. Диләфрүз баскычтан йөгерә-йөгерә төште дә, пальтосын киеп, вестибюльгә чыкты. Ялт итеп көзгегә карап алды. Шунда аңа Сәләх дәште. Ул бик борчулы, күзләре уйный иде. «Дилә, монда керәле», диде ул приемный покой ишеген күрсәтеп. «Вакытым юк, Сәләх абый, ашыгам». «Мин үтенәм. Бер генә минутка». Приемный покой бүлмәсендә беркем дә юк иде. Диләфрүз ишек төбендә туктады. Сәләх аңа утырырга кушты. Үзе кулларын халат кесәсенә тыккан килеш идән уртасында басып калды. Кинәт аның күз карашы кырысланды, иреннәре кыйшаеп китте. «Син дә минем өстән партбюрога яздыңмы?» дип сорады ул маңгай астыннан батырып карап. Диләфрүз аның яхшылыкка чакырмаганын бер юлы төшенеп алды. Ләкин ул әле кискен җавап бирергә әзер түгел иде. «Мин бер нәрсә дә язмадым», диде ул. «Алдама. Барыгыз да шул Мадоннага сатылган. Барыгыз да аңа тәлинкә тота. Өлкән сестра иткәч, бигрәк тә тырыша башлагансың». Сәләх һәр вакыт курка ояла гына сөйләшүче, кешегә кирфек күтәреп карарга да кыюлыгы җитмәүче бу кызга шушы җикеренү җиткәндер дип уйлады. Ләкин ул бик каты ялгышты. Бу инде ул белгән Диләфрүз түгел иде. Кыз кинәт башын күтәрде дә Сәләхкә туры карап, «Үзләре пычрак кешеләр генә минем хакта булай уйлый алалар», диде. Сәләх елмайды. Ул Диләфрүзнең сүзләренә ышана иде. Ләкин ул аны башка ният белән чакырды. Булай тупас сүз башлавы да аны куркытыр өчен генә иде. Баш врачтан Сәләх Сафинаны бер ничек тә күндерергә мөмкин түгеллеген, аның бары тик үзенчә генә эшләячәген белде. Хәзер Алексей Лукич үзе дә икеле-микеле сөйләшә.
Сәләхкә кирәкле язуларны да бирми тора. Сәләх Диләфрүз аркылы Гөлшәһидәне йомшартып булмасмы дигән фикергә килде. Кайчагында көчле ирләр эшли алмаганны зәгыйфь кенә хатын-кыз менә дигән иттереп башкарып чыга бит. Диләфрүзне кирәк икән тагын да ныграк куркытырга мөмкин. Сәләх аның хәзер нинди чагы икәнен бик яхшы белә иде. Бәхетен җимермәс өчен аныңча Диләфрүз бөтен нәрсәгә риза булырга тиеш. Дилә, дип Сәләх кызгандыра торган тавыш белән ялына башлады. Мин синең намуслы икәнеңне беләм. Юри кыланып әйткән сүзләремне чынга алмассың дип уйлыйм. Аптыраганнан гына инде. Мине монда барысы да батырырга телиләр. Минемчә, сезне баздан чыгарырга телиләр. Кыланалар гына, Дилә. Миңа булганын да, булмаганын да өяләр. Йыгылганны кемден бәсләми. Син андый вак җан түгел. Синең күңелең яхшы. Син кешеләрнең ялгышларын да кичерә беләсең. Минем бөтен өметем синдә генә, Диләфрүз. Син генә мине коткара аласың. Син генә мине аңлый аласың. Сиңа карата минем хисләрем һәр вакыт саф иде. Синең күңелең башкада булган. Көчләп яр булып булмый. Мин синнән элекке саф хисләрем хакына үтенәм. Зинһар, син мине өстемә ажгырып килгән аждаһа Сафинадан арала. Үтен син аңардан. Ул сине тыңлар. Ул сине ярата диләр. Диләфрүз, әгәр теләсәң, син бу эшне эшли аласың. Лена белән без үзара... Диләфрүз башта Сәләхнең тел төбен аңламыйчарак торды. Аңлагач, йөзенә кан йөгерде. Әмма бу юлы да ул әдәп белән генә җавап кайтарды. Мин сезнең эшләрегезне белмим. Зинһар, мине бутамагыз, диде. Белергә кирәкми дә, Диләфрүз. Барысы да гайбәт, ялган, әләк. Син Сафинаны гына күндер. Ул миңа тимәсен. Больницадан мин үзем дә китәм. Лена башка бер кеше белән йөргән. Мин аны күргәнем дә юк. Диләфрүз, мин үтенәм. Зинһар, гомерем буе онытмам. Алдыңа тезләнермен. Диләфрүз кинәт ишеккә борылды. Диләфрүз, таш бәгырле булма. Мин ашыгам. Минем вакытым юк, Сәләх абый. Димәк, баш тартасың, диде Сәләх ачулы янап. Ну кара, Дилә, эшләр зурга китсә, мин дә авыз йомып тормам бит. Янамагыз әле, Сәләх абый, диде Диләфрүз әкрен һәм нык тавыш белән. Мин хәзер бер нәрсәдән дә курыкмыйм. Мин Лена түгел. Минем яклаучым бар. Кем? Юматшамы? Дип йөзенең ярты ягы белән мыскыллы көлде Сәләх. Ә ул синең икәнеңне беләме? Рәхимсез яшел күзләр кызның йөрәгенә ук шикелле кадалдылар. Әгәр мин аңа минем белән ничек тәти уйнавыңны барып сөйләсәм... Ятсыз! Дип кычкырды Диләфрүз. Ул ишекне бәреп ачып, йөгереп чыгып китте. Һәм бары тик урамда гына аңына килде. Туктады. Нинди кытычкыч яла. Сәләх чыннан да шундый нахак яла яга башласа, Юматша шуңа ышанса... Диләфрүзнең аяк астындагы җир шуып киткәндәй булды. Ул чайкалып, ниндидер бер коймага сөялде. Күзләреннән кайнар яшь бәреп чыкты. Диләфрүз Юматшаның шактый көнче икәнен сизеп алган иде инде. Ләкин бүгенгә кадәр ул моны гел яхшыга гына юрап килде. Яхшы көнләшү яратуның бер билгесе дип кайсыдыр китапта да укыган иде Диләфрүз. Әгәр Юматшаның көнләшүе сукыр көнләшү булса, әйе, кайчандыр ул Сәләхне якын күрә иде. Аның белән бакчаларда йөри иде, театрга бара иде. Ләкин ул бит аңа үбәргә дә рөхсәт итмәде. Диләфрүз әле көндез үк Юматша янына барганда чәчәк сатып алам дип уйлап куйган иде. Менә чәчәк кибете.
Әгәр бу мәкерле Сәләх очрап, аңа әллә нәрсәләр әйтмәгән булса, Диләфрүз хәзер бер дә икеләнмичә кибеткә йөгереп керер иде дә, чәчәкләрнең иң матурларын сайлап алыр иде. Аннары таксига утырыр иде дә, больницага очар иде. Инде нишләргә? Яшел күзле таксилар аның яныннан выж итеп узып китәләр. Кибет тә артта калды. Әллә больницага кире кайтып, Гөлшәһидә белән киңәшергәме? Ояты. Вәгъдә бирешкән кешең белән бергә тора башламас борын ук серләреңне ятларга сөйләргәме? Аннары чын мәхәббәттән нәрсә кала? Әгәр Юматша чыннан да Сәләх сүзенә ышанса, бу коточкыч бит. Бишара Диләфрүз япь-яшь башы белән моңарчыда бик күп газаплы уйлар кичергән иде. Әмма бу кадәр каршылыклы, бу кадәр тетрәтә, кешелеген, намусын мыскыл итә торганнары булганы юк иде әле. Юматшаның вестибюльгә төшеп көтә башлауына ярты сәгатьтән артык булды инде. Аны озата чыккан врачлар, сестралар, санитаркалар да борчыла башладылар. Әллә эшендә тоткарланды микән? Диде Юматша стенадагы түгәрәк сәгатькә карап алып. Больницага шалтыраттылар. Аннан өлкән сестра күптән кайтып китте дип җавап бирделәр. Машина таба алмый торгандыр? Диде хатын-кызларның кайсыдыр. Бу вакытта такси тотуы бик кыен. Нәкъ шул минутта ишек ачылып китте. Һәм куркынган Диләфрүз йөгереп килеп керде. Бәхеткә каршы аның борчылуын, дулкынлануын барысы да кичегүгә генә юрадылар. Диләфрүз ишек төбендә туктады. Кирфекләрен түбән төшерде. Юматша аңа каршы атлады. Мин кичектем, диде кыз бер аңа гына ишетелерлек тавыш белән. Аннары йөгереп килеп бер букетын Татьяна Степановнага, икенчесен Мансурга сузды. Аңа, диде Мансур Юматшага ымлап. Юк, сезгә. Терелткән өчен. Юматшага чәчәк бирә башласаң, ул тагын машина астына керер, диде Диләфрүз. Барысы да рәхәтләнеп көлеп алдылар. Диләфрүзнең бу сүзләре Юматшага аеруча ошады. Диләфрүз бер дә уйламастан бу сүзләрнең теленә килүенә үзе шаккатты. Машинада кайткан чагында Юматша Диләфрүзнең кулыннан тотып, «Ни булды? Нигә чыраең качкан?» дип сорады. Диләфрүз хәйләли дә, алдаша да белми иде. Якты нур чәчә торган сөйкемле күзләре шунда ук мөлдерәмә яшь белән тулды. «Ни булды?» дип кабат сорады Юматша борчуга төшеп. «Рәнҗеттеләрме әллә?» «Соңыннан сөйләрмен», диде Диләфрүз шыпырт кына шоферга ымлап. Баскычтан алар әкрен генә менделәр. Юматшаның бер кулында таяк, икенчесе белән Диләфрүзне култыклап алган иде. Диләфрүз аны әкренрәк атларга өндәгән саен, ул кызурак атларга тырышты. «Аягыңны авырттырасың ич», диде Диләфрүз аны кызганып. Һәм шул ук вакытта ул Юматшаның ни өчен болай кызу менүен дә сизенә иде кебек. Билгесезлек һәркемне чыбыркылый бит. Юматша 3нче катта бер бүлмәле аерым квартирада тора иде. Ачкычын кесәсеннән чыгарып, аңа бераз карап торды да Диләфрүзгә сузды. «Мә, үзең аш». Бу сүзләрнең бүтән мәгънәсе дә бар иде. Диләфрүз моны аңлап, ачкычны курка-курка гына алды. «Кыюрак бул», диде Юматша елмаеп. «Өйдә аю юк?» Озак вакыт кеше яшәмәгән бүлмәләрдә генә була торган тынчу ис борынга килеп бәрелде. Юматша ут кабызды. Диләфрүзнең бу бүлмәгә беренче аяк басуы иде. Язылышмыйча бармыйм дип кырт кисеп куйган иде ул. Менә ничек килеп чыкты. Тар гына коридорда Диләфрүз Юматшаның өс киемен салдырды. Үзе шишенмәде. «Әллә ишек төбеннән борылып кайтып китергә уйлыйсыңмы оялмыйча?» диде Юматша. Ул җиңелчә каршылык күрсәткән Диләфрүзнең өс киеме төймәләрен үз кулы белән ычкындырды. Көзгедә үз йөзен күргәч, Диләфрүз тагын да зуррак борчуга төште. Аның йөзе ап-ак иде. «Нигә мин булай? Юматшаның мине чыннан да гаепле дип уйлавы бар ич». «Әйдә, хәзер апартаментымны күрсәтәм», диде Юматша Диләфрүзне култыклап алып. «Менә минем, юк, ялгыш әйттем. Менә бу безнең залыбыз, йокы бүлмәбез һәм кабинетыбыз». Ул пыяла ишекне ике якка ачып җибәрде. Диләфрүз чак кына «ах» дип кычкырмады.
Үзенең аркылы тыкрыктагы тавык кетәге хәтле генә почмагыннан соң, бу 20 метрлы бүлмә аңа искиткеч зур булып тоелды. Бүлмәдә әллә нәрсә дә юк кебек, ләкин анда пөхтәлек күзгә бәрелә. Түгәрәк өстәл, ваза, тахта, торшер, радио, китап шкафы, шкаф өстендә Диләфрүзнең үзенә дә билгеле булмаган рәсеме, стенада әйбәт рамда Шишкин картинасы, яшел нарат урманы. Һаваның тынчу булуына, тузанның күплегенә игътибар итмә. Алары хуҗа өйдә булмаганга гына. Хәзер чистартабыз, дип Юматша форточканы ачты. Аннары тын гына басып торган Диләфрүзне яңадан култыклап алып, кухняга чакырды. Менә монысы аш бүлмәбез һәм кухнябыз. Су, ванный, санузел менә рәттән тезелеп киткәннәр. Ләкин нәрсә белән сыйлыйм икән мин сине бүген? Диде ул шкаф тартмаларын ача-ача. Варенье бар, чәй шикәр бар. Икмәк каты беткән. Диләфрүз уйга калып, башын иеп басып торды. Юматша аны бала кебек сөенер дип көткән иде. Чөнки буларның күбесен ул махсус аны куандырыр өчен эшләгән иде. Ә Диләфрүз гүя бер нәрсә дә күрми. Әйдә, утырыйк диванга, диде Юматша нык итеп. Ул Диләфрүзнең кайгысын таратмый торып, аның бер нәрсәгә дә карамавын аңлады. Сөйлә барысында. Кем рәнҗетте үзеңне? Сәләх, диде Диләфрүз кинәт яшькә тыгылып. Миңа нахак яла якмакчы. Сиңа килеп әләкләмәкче. Шул гынамы? Диде Юматша аны иңнәреннән кочып алып. Шуның өчен генә ут йотып утырасыңмы? Бер сәләх түгел, 100 сәләх килеп әләкләсә дә, мин аларга ышанмыйм. Ул әллә ниләр сөйләр, диде Диләфрүз башын күтәрмичә генә. Әллә ниләр сөйләсә, телен кисеп, авызын ямап кайтарырмын, диде Юматша кызның кулларын үбә-үбә. Сине миннән хәзер беркем дә аера алмый, куркагым. Чынны әйтәсеңме, Юматша? Дип сорады Диләфрүз ышанып бетмичә. Кайчан ялганлаганым бар минем? Көнләшерсең дип кутым очты. Көнләшүен көнләшермен, ләкин нахак сүзләргә карамам. Чәчәк алып бармаганга үпкәләмисеңме? Дип сорады Диләфрүз. Муеныма асылынырга маташа дип әйтерсең дип курыктым. Кит аннан, дип кычкырып җибәрде Юматша. Юләркәем, син минем муенымнан кочсаң, мин синең аягыңа егылырга әзер. Көлмә инде, Юматша, диде Диләфрүз уялып. Юматша аны кочаклап, иреннәреннән үпте. Диләфрүз тиз генә торып аякка басты. Йөзе ут кебек яна, күкрәге тибрәнә, ә күзләре чиксез сөенечле бәхет белән тулы. Юматша радионы куеп, Диләфрүз алдына килде. Әйдә биебез. Һәм алар җай гына әйләнә башладылар. Бүлмәнең тузаннары да сөртелмәгән әле. Табынга куярга аш-су да юк әле. Кухняда сызгыра-сызгыра чәйнек кайный. Ә алар бииләр дә бииләр. Алар бәхетле, алар шат. Дөньяда бүген аларга бүтән бер нәрсә дә кирәкми. Алар икәү. Ике йөрәк бергә тибә. Ике йөрәк бер-берсенә чиксез ышана. Бу ышану иң зур байлык. Бу аларның туйлары. Ак чәчәкләр. Бишенче бүлек. Сәхибҗамал җиңги больницадан терелеп чыккач, бер атна кунак булды да, юллар өзелгәнче дип Акъярга кайтырга ашыга башлады. Акъяр авыл советы председателе Казанга киңәшмәгә килгән иде. Юлдаш табылгач, Сәхибҗамал җиңгинең күңеле бигрәк очынды. Гөлшәһидә татар театрына алып барам, Казанны күрсәтәм әле, тагын 1-2 атна тор дип үгетләсә дә,
Сәхибҗамал апа риза булмады. Юк, җаным. Күрсәткән яхшылыгыңа да мең рәхмәт. Насыйп булса, Казанны да күрербез, театрына да барырбыз әле, диде. Хәзер кайтыйм инде. Тотма инде син мине, җаным. Юлдаш табылгач, бергә кайтулары да җиңелрәк, диде. Шуннан соң Гөлшәһидә җиңгәсен тагын бер тапкыр Әбүзәр абзыйга күрсәтте дә, аны юлга җыя башлады. Мансур да кайтырга мөмкин дип әйтте. Үлем авызыннан тартып алдылар инде үземне, Хәтирә апа җаным, дип тора торгач, тагын врачларны мактарга керешә иде Сәхибҗамал җиңги. Гөлшәһидә белән Мансур арасындагы мөнәсәбәтне сизенгән иде ул. Дөрес, Гөлшәһидә үзе аңа бер нәрсә дә әйтмәде. Ләкин тел белән әйтүдән битәр күз карашы күбрәк сөйли бит. Мансур белән бергә булганда Гөлшәһидәнең күзләре ничек нурлана иде. Моны сукыр хатында күрә лабаса. Сәхибҗамал җиңгәсен озаткач, Гөлшәһидә берничә көн ямансулап йөрде. Ләкин хәзер озаклап хискә чумарга аның вакыты юк иде. Партия эше, больницада каты авыруларның күбәеп китүе бик күп мәшәкать тудырды. Бигрәк тә Солтанморатова көйсезләнә. Тегесе дә ярамый, монысы да. Профессорны чакырыгыз дип таләп итә. Әбүзәр абзый яшь кеше түгел инде. Аны урынсыз борчудан Гөлшәһидә бик саклана иде. Аның яшендәгеләр күптән пенсиядә бит инде. Баштарак Солтанморатова Гөлшәһидә каршында шактый ялагайланды, аның белән хатын-кыз серләрен бүлешкән булды. Ялгыз икәнсең, яңа кеше икәнсең, Казанда дус-ишсез яшәүе читен, дус-иш булганда барысы да табыла дигән булып, үзенең киләчәктә ярдәм итәсен дә ачык сиздертте. Нейлон кофталарга хәтле ышандырды. Ләкин Гөлшәһидәнең буларга исе китмәвен күргәч, ачуы кабарды. Кара авыл кызы, берни белми, берни күрмәгән дип уйлады. Соңыннан Гөлшәһидәнең буларны күрмәү, белмәү сәбәпле түгел, бәлки вакланасы килмәү, сер бирмәү аркасында кире кагуын аңлагач, үзе дә аның белән әрсезрәк, югарырак тонда сөйләшергә тотынды. Зур танышларына зарланачагын да яшермәде, хәтта тора-бара шәфкатьсез, гамьсез, берни белми дип гаепләүгә кадәр барып җитте. Гөлшәһидә бу юлы да күңеле бик рәнҗесә дә, сабырлыгын җуймады, әрепләшмәде. Яхшы, сезнең теләгегезне Маһирә ханымга җиткерермен, сезне бүтән бүлекчәгә күчерүне үтенермен, диде һәм башка авырулар янына күчеп утырды. Әмма Маһирә ханым шул ук көнне Солтанморатова янына килеп, сезне иртәгә башка бүлекчәгә күчерәбез, дип әйткәч, ул тагын риза булмады. Пожалуйста, мине футбол тубы итмәгез, палатадан палатага тибеп учырып йөртмәгез, дәвалагыз, диде. Сүз бит аяклы да, канатлы да. Ул сөйләнгән җирдә генә торып тормый. Алексей Лукичка да, профессорга да барып җиткән. Бүген Әбүзәр абзый больницага килеп керү белән үк Гөлшәһидәдән Солтанморатованың хәлен сорады. Аның тавышындагы канәгатьсезлекне Гөлшәһидә бик ачык сизде. Бүген дә төнне тынгысыз үткәргән, диде Гөлшәһидә. Морфий уколыннан соң гына йоклап киткән. Йокы артерияләре тибеше ритмлы, кулдагы тамыр тибеше зәгыйфрәк, йөрәк тибеше тавышы тонык, үпкәләре гыжлый. Әйдәгез, барып карыйк. Алар өскә авыру янына күтәрелә башладылар. Баскычта профессор 2 тапкыр туктады. Сезгә, Әбүзәр Гиреевич, лифт белән генә күтәрелергә кирәк, диде Гөлшәһидә. 2нче катка гына ярый. Өйгә кайтканда менә 4нче катка менәргә туры килә, анысы читенрәк. Профессор яулыгын чыгарып, ак мыегын сыпырып алды. Һәм менә шулай ул дигән кебек йомшак кына көлемсерәп куйды. Палатага керделәр. Солтанморатова күзләрен йомып ята иде. Аяк тавышына кирфекләрен күтәрде. Һәм күзләре шунда ук курку белән тулды. Профессор гүя берни сизмәгән кебек аның янына утырды. Кулын тотты, хәлен сорады. Солтанморатова елый башлады. Үләрмен инде ахырысы. Рәтләп кайгыртучым да юк бит минем, диде. Профессор аңа кырыс кына карап алды. Зарлануыгыз соңга калган. Иң кыены үтте инде, диде. Әгәр үзегезгә үзегез зыян итмәсәгез, бүген яртылаш терелдем дип исәпләгез инде. Палатадан чыккач, Гөлшәһидәне ныклап кисәтеп куйды. Хәле шәптән түгел әле.
приступлары яңадан кабатлануы мөмкин. Бу хатын йөрәген бик нык бетергән, нервлары да тузган, диде. Строфантин бирегез. Аннары Гөлшәһидә профессор әйткәннәрне блокнотына яза барды. Бу вакытта алар кабинетта икәү генә иделәр. Профессор кулларын артына куеп аз гына йөренеп алды да, идән уртасында туктап, берничә минут тоткарласам, вакытыгыз булырмы? Дип сорады. Рәхим итегез, Әбүзәр Гиреевич. Парткомыгыз кайда? Үзем кайда булсам, шунда, дип елмайды Гөлшәһидә, картның ни әйтергә теләгәнен сизенә алмыйча. Аерым бүлмәбез юк. Менә гариза китергән идем. Гариза? Партиягә керергә. Сез? Нигә бу хәтле гаҗәпләнәсез? Сез бит үзегез дә съезддан кайткач, һәр намуслы кеше хәзер коммунистик идеалларны кабул итмичә яши алмый дип әйткән идегез. Әлбәттә, партиясыз була торып та ул идеалларны кабул итәргә, алар белән яшәргә, алар өчен көрәшергә мөмкин. Әмма минем өчен коммунистлар партиясына керү формаль бер нәрсә генә түгел. Бу минем гомерем йомгагы. Гөлшәһидә балкып китте. Бик яхшы булган, диде ул шатланып. Чын күңелемнән котлыйм, Әбүзәр Гиреевич. Коммунистлар партиясына нәкъ менә сезнең кебек кристалдай саф кешеләр кирәк. Юк, Гөлшәһидә сеңлем. Без түгел, партия безгә кирәк. Устав буенча 3 рекомендация диелгән. Менә өчесе дә: профессор Николаев, профессор Фаизов һәм Мария Федоровна Захарова. Минем белән бергә 25 ел эшләгән безнең сестрабыз бирде. Тагын нәрсәләр кирәк икән? Автобиографиягыз һәм анкета. Аларны кайчан китерим? Үз вакытыгыз белән. Яхшы. Рәхмәт. Хушыгыз. Профессор аның кулын кысып баш иде дә китеп барды. Гөлшәһидә аның артыннан карап калды. Ул яшәргән иде сыман. Хәтта адымнары җиңеләеп киткән иде кебек. Әле кичә генә Гөлшәһидәгә үтә картайган сыман күренгән, кызгану хисе уяткан кеше түгелме соң бу? Гөлшәһидәнең йөрәге кысылды. Күңелендә горурлык хисе ташыды. Ул Әбүзәр абзый кебек кешеләрне үзенә тарткан бөек коммунистлар партиясе белән, шул партияның бер әгъзасы булуы белән горурланды. Икенче көнне инде профессор Таһировның партиягә керергә гариза бирүен бөтен больница белә иде. Шул турыда иң зур яңалык итеп сөйләделәр. Күпчелек профессорның бу адымын хуплады, тик кайберәүләр генә картаймыш көнендә нигә геройланган була? Җәннәткә керсә дә, тәмугка керсә дә партбилет сорамаслар әле, дип көлделәр. Профессорга һәр вакыт эчтән ачуланып йөргән Сәләх, кеше кулыннан эш килми башласа, партиягә керә, дип чәнчеп алды. Әмма мондый чебен тешләүләре беркемне дә ышандыра алмады. Партия җыелышы көнне лекцияләр аудиториясе халык белән шыгрым тулды. Ачык җыелыш булганга партиячеләр дә килгән иде. Зиннуров та бер почмакка кереп утырган да блокнотына нәрсәдер сызгалы иде. Җыелышны ачып президиум сайлаганнан соң Гөлшәһидә Әбүзәр абзыйның анкетасын, профессор Николаев белән профессор Фаизов биргән рекомендацияләрне укыды. 3нче рекомендацияне Мария Федоровна Захарова биргән. Ул үзе дә бирде. Без аңа сүз бирербез, диде Гөлшәһидә. Автобиографиясын шулай ук укып тормыйм, Әбүзәр Гиреевич үзе сөйләр. Партбюро иптәш Таһировның гаризасын карап, аны коммунистлар партиясына членлыкка кандидат итеп алырга дигән фикергә килде. Миңа сорауларыгыз бармы? Булмаса, сүзне Әбүзәр Гиреевичка бирик. Рәхим итегез, Әбүзәр Гиреевич. Өстенә өр-яңа кара костюм, ак күлмәк кигән, ак галстук таккан профессор ашыкмый гына өстәл янына килде. Бер кулы белән кызыл материяны сыпыра-сыпыра сөйләп китте. Ул гадәттәгечә салмак тавыш белән тыныч кына сөйли иде кебек. Чынында исә ул чамасыз дулкынлана һәм бары тик озак еллар буе тупланган тәҗрибә генә аңа каушавын халыкка сиздермәскә ярдәм итә иде. Менә сезнең алда, диде ул, татарлардан беренчеләрнең берсе булган врач басып тора. Гаҗәпме? Гаҗәп.
Чөнки бүген безнең больницада гына да дистәләп татар врачы эшли. Алай гына да түгел. Бүген үз врачлары, үз галимнәре, үз инженерлары булмаган бер генә милләттә, халыкта юк безнең илдә. Ләкин уйлап карагыз. Бер буын гомере эчендә шундый мөгъҗиза. Ничек булды соң бу? Безгә врачлар, галимнәр, башка белгечләр Алла рәхмәте белән күктән төштеме? Караңгы, надан, фәкыйрь Россия ничек шундый кыска бер вакыт эчендә иң цивилизацияле илләрне узып китеп, бөтен дөньяга якты нур чәчә башлады. Бүген безнең ил врачлар әзерләү буенча, мәсәлән, дөньяда беренче урында тора. Әбүзәр абзый сулыш алды, уң кулын югары күтәрде һәм горур тавыш белән «Беренче урында!» дип кабатлады. Кайдан мондый мөмкинлек? Болар барысы да Героик Ленин партиясенең, Коммунистлар партиясенең титаник эше, көрәше, җиңүләре нәтиҗәсендә генә мөмкин булды, иптәшләр, диде. Профессор үзенең биографиясын җәелми генә сөйләп бирде дә дәвам итте. Мин кешеләрне барлык ширләрдән арынган хәлдә сәламәт килеш күрү турында гомерем буе хыялланып яшәдем. Хәзер Коммунистлар партиясе медицина фәнен үстерергә шундый зур материаль мөмкинлекләр биреп килә. Бүген әле кеше гомере өчен гаять куркыныч саналган бик күп ширләр якын киләчәктә тәмам бетереләчәк. Рак кебек, йөрәк авырулары кебек ширләрдә җиңеләчәк. Коммунизм ул халыкның сәламәтлеге. Бер уйласаң, бик гади бер күренеш кебек. Безнең илдә һәр көн шундый партия җыелышлары булып тора. Партиягә яңадан-яңа яшь членнар кабул ителә. Әмма кешеләр бу җыелышка гомернең шушы иң зур көненә төрле юллар белән киләләр. Берәүләргә ул аңлы тормышның башы булса, икенчеләренә гомер йомгагы. Моны әйтүе генә ансат бит. Әнә җыелыш алдында ап-ак чәчле профессор басып тора. Күпме гомер кичергән ул, күпме җилләр аның баш өстеннән үткән, күпме газапланган, күпме шикләнгән, күпме сөенгән ул. Иске интеллигенциянең бер вәкиле буларак, ул революцияны ура кычкырып кабул итмәгән. Урамнарда революция дулкыннары гөрләгәндә, атышлар барганда, урам ташлары канга буялганда, карательләр котырганда, аның кайсы ярга бәрелергә белмичә йөргән тетрәткеч көннәре, Россия һәлак була, цивилизация җимерелә дип ах ырган чаклары аз булмаган. Аннары канатланып, дәртләнеп, җиң сызганып эшләгәндә, тагын аның башына тукмак төшкән. Ул шәхес культының явыз золымын, аның шомлы дәһшәтен кичергән. Әнә ул, күзләрен кыса төшеп, шуларны барысын бер юлы күргән кеше сыман тынып калган залга карый. Ниләр генә юк аның бу күз карашында. Әмма барыннан да элек бу күз карашында уй һәм акыл чагыла. Бу кеше монда шәхси шөһрәт өчендә, ниндидер бәләләрдән үзен саклап калыр өчендә, картлыгында ниндидер файдасын күреп калыйм дип кызыл мандат алырга да килмәгән. Гомерен саф килеш, пак килеш уздырган, берәүгә дә бил бөкмәгән, берәү алдында да рияланмаган, тәлинкә тотмаган, вөҗданына хыянәт итмәгән, йөзенә кызыллык китерә торган яки үкенерлек бер генә эштә эшләмәгән бу кешегә буларның берсе дә кирәк түгел. Бары тик бөек идеал гына. Шул идеалга ахыр килеп баш ию, аның олылыгын ахыргача тану һәм аңлау гына аны монда китереп, партия җыелышы алдына бастырган. Ак чәчәкләр.
6 бүлек. Иртәдән бирле түбә кыйыкларыннан тамчылар тама. Кояш та күренми, көне дә әллә нинди соры гына. Тамчылар шыбырдашып тамалар да тамалар. Булар инде язгы тамчылар. Төнлә дә тама торган апрель тамчылары. Колак салып тыңласаң, бәлки тамчылар тамуында язгы авазларның бу беренче җырында бүтән музыканы да ишетергә мөмкиндер. Җиңү җыры да шулай ерактан башлана бит. Ләкин кем аны бүген тыңлый? Мансур өчен мәсәлән, бу минутта тамчылар тамуы гына түгел, зур дөнья үзе дә, аның шау-шуы да, кайгысы, шатлыгы да, хәтта кешеләре дә юк иде. Ул үзе дә гүя юк иде. Тик акылы, күзләре һәм куллары гына бар. Аның бөтен зиһене операция өстәлендә яткан авыруга юнәлгән. Ул башканы белми, белергә теләми дә. Баш өстендә таш яуса да, үз йорты янса да, ул моннан кузгалмаячак. Больницаларның операционный бүлмәләре ишеге башында көн сайын операция бара дигән кызыл ут кабына. Бу ике сүз үз эченә алган киеренкелекне күпләр белеп тә бетермиләр. Мондагы секундларның, минутларның, сәгатьләрнең бениһая көч таләп итүен күз алдына китерүе дә авыр. Хирург, аның ярдәмчеләре авыру өстенә иелгәннәр. Операция сестрасы бердән-бер кирәкле инструментны күз ачып йомганчы хирург кулына тоттыра. Авыруның баш очында басып торган врач-наркотизатор аның маңгаена чыккан бөрчек-бөрчек тирләрне марле кисәге белән сыпырып ала һәм приборларга күз төшерә. Приборлар авыруның хәле нормаль икәнен күрсәтеп торалар иде. Кинәт стрелкалар сикереп куйды. Аннары бик кызу түбән тәгәри башладылар. Врач хирургка операцияны туктатырга буйрык бирде. Авыруның хәлен яхшыртыр өчен ашыгыч чаралар күрә башладылар. Ләкин стрелкалар түбән төшүдән туктамадылар. Алар мәрхәмәтсез рәвештә соңгы чиккә якынлаштылар. Бу чик артында үлем. Менә лампочкаларда да сүрән салып кызыл сигнал утлары кабынды. Авыруның йөрәге тибүдән туктады. Сулышы тынды. Пульсы югалды. Бер генә приборда җан әсәре барлыгын күрсәтми иде. Мансурга булышучы ассистентларның, сестраларның йөзендә бурчулы аптыраш. Кеше үлде. Рәхимсез үлем тагын бер җанны алып киттем дип тантана итә. Тик Мансурның гына моның белән килешергә хакы юк иде. Клиник үлем белән чын үлем арасында хәлиткеч 4-5 минут вакыт бар. Шушы 4-5 минутта яшәү кеше үлгән кешенең организмын бөтенләй ташлап өлгерми әле. Бары тик шул санаулы минутлар үткәч кенә организмны тулысынча паралич суга һәм барысы да бетә. Мансур кулын сузды. Операция сестрасы Наталья Владимировна бу юлы ул сүзсез таләп иткән бердән-бер коралны гына бирергә тиеш. Аның да ялгышырга, икеләнергә хакы юк. Ул күз ачып йомганчы хирургның зур һәм җитез кулына үткен скальпель тоттырды. Бер сузу белән Мансур авыруның күкрәген ярды һәм пычагын ләгәнгә ташлап, авыруның йөрәген кулына алды да камыр әвәләгән кебек әвәли аны ясалма рәвештә эшләтә башлады. Бер үк вакытта хирургның ассистентлары артерияләргә кан кертә башладылар. Приборлардагы стрелкалар кыймылдап куйдылар. Ләкин бу йөрәкнең үз алдына, үзенең сихри көче белән эшләве түгел иде. Бу фақат хирург кулларының мускул көче генә иде. Ләкин бу көч һәр секунд сайын рәхимсез якынлашкан гомуми параличны кичектереп торырга мөмкинлек бирә иде. Барысы да тын алмыйча йөрәкнең кабынуын көттеләр. Аның гүя кабынырга исәбе дә юк иде. Ләкин Мансур йөрәкне ясалма рәвештә эшләтүдән туктамады. Аның куллары тала башлады. Әмма туктарга, ял итәргә бер генә секундта вакыты юк иде аның. Ул әвәләде дә әвәләде. Дөньяны тетрәткән, мөгъҗизалар ясарга кодрәте җиткән кеше йөрәге бу минутта шундый көчсез, шундый зәгыйф иде. Ул гүя хирургка ташла, булмый миннән дип әйтә иде кебек. Ләкин Мансур чигенмәде. Кирәк булса, ул 2 сәгать, 3 сәгать, тәүлек буе көрәшергә әзер иде. Ниһаять, җансыз йөрәк беренче тапкыр үзлегеннән тибрәнеп куйды. Бу тибрәнү бик зәгыйф иде әле. Аны Мансур гына сизде.
Берничә секундтан стрелкалар көчлерәк кыймылдый башладылар. Авыруның йөрәге ешрак, көчлерәк тибәргә тотынды. Үлгән кешегә жан керде. Мансур операцияны төгәлләп, барлык булышчыларына рәхмәт әйтеп операция өстәле яныннан киткәндә, аяктан егылырлык булып чайкала иде. Кемдер аны култыклап алды. Кемдер маскасын, перчаткаларын, алъяпкычын, халатын салырга булышты. Кабинетта ул креслога утырды һәм күзләрен йомды. Шунда ук тирә-як карусель кебек әйләнә башлады. Күз аллары томанланды. Кресло каядыр төпсез упкынга очкандай булды. Күпме вакыт үткәндер, ул белмәде. Түбәнгә очып төшү тукталды. Кайдандыр ерактан, караңгыдан бер өн ишетелгәндәй булды. Яши! Яши! Һәм шуның артыннан ук ниндидер бик матур музыка яңгырый башлагандай булды. Мансур күзләрен ачты. Томан таралган. Кабинетның тәрәзәсе киң итеп ачылган, бүлмәгә кояш тулган. Тәрәзә төбендә диләфрүз биреп калдырган ак чәчәкләр. Алар әле дә шиңмәгән. Кояш яктысында хәтта купшыланыбрак киткәннәр төсле. Мансур үз алдына әкрен генә елмая. Әмма урыныннан торырлык хәле юк иде әле аның. Кнопкага басты. Сестра килеп керде. Миләүшә, авыру ничек? Сулый, Мансур абый. Мансур тагын нидер сорамакчы иде, күзләре үзеннән үзе йомылды. Миңа китергә ярыймы, Мансур абый? Дип сорады сестра бераз торгач. Зинһар, бер стакан кайнар чәй алып килсеннәр, диде Мансур яңадан күзен ачып. Сестра чыгып киткәч, Мансур карашын тәрәзәгә күчерде. Тамчылар шыбырдап тама. Ак чәчәкләр кояшка елмая. Тукта, иптәшләренә рәхмәт әйттеме соң ул? Мансурның күңелен зур җиңүдән соң гына туа торган пак һәм якты хис биләп алды. Бу хистә бәхет тә, горурлык та һәм канәгатьләнү дә, үзеңнең кешеләргә кирәк булуыңны тою да бар иде. Ул үзе дә гаҗәпләнеп кулларына карады. Менә шушы кулларда 1000 вә миллион еллар буе сире ачылмаган, әле тиз генә ачылу ихтималы да күренмәгән тере йөрәк тибрәнеп торды бит. Чәй китерделәр. Мансур иреннәрен пешерә-пешерә куе чәй эчте. Аның көче кайтты. Ул урыныннан торып тәрәзә янына килеп бакчага карады. Агач кайрылары, коймалар каралган. Әйтерсең, аларны дымсу кара хәтфәгә төргәннәр. Юлларда кар сулары җәелгән. Шул бәләкәй күлләвекләрдә чыпчыклар чыбырдашып кыйналар. Балалар бер-берсенә кар тымыралар. Гөлчәчәк тә урамга чыккандыр. Ул да кар белән уйный торгандыр дип уйлап алды Мансур һәм иптәшләре янына чыкты. Аларга кабат рәхмәт әйтте, ә Наталья Владимировнаны маңгаеннан үпте. Сез бүген батырлык эшләдегез. Рәхмәт, диде. Сестраның күзләренә яшь килде. Уялып читкә борылды. Моңарчы әле аның күзгә күренми торган хезмәтен беркемнең дә булай зурлаганы юк иде. Ул моны көтми дә иде. Ә тиргәгәннәре, ул биргән инструментларны үз өстенә атып бәрүчеләре күп булды. Гәрләнеп күпме елады ул. Аның уң беләгендә яңгура ыргыткан скальпельнең яра эзе гомер буе бетмәячәк. Ул аны үзе белән кабергә дә алып китәчәк. Эшеннән туйган, бизгән минутлары ни хәтле еш була иде аның. Мансур килгәннән соң ул гүя терелеп киткәндәй булды. Татьяна Степановна, әйдәгез авыруны барып карыйк, диде Мансур үзенә ассистентлык иткән хирургка, һәм алар авыру яткан палатага юнәлделәр. Әле күптән түгел генә ком тутырылган кебек авырайган аяклары хәзер шундый җиңел атлый. Әйтерсең, Мансурның пар канаты бар. Авыру хәрәкәтсез ята. Ләкин йөрәге эшли, тамыры тибә, сулышы тигез. Мансур аңа карап баш очында бераз басып торды да, шатланып, «Яши бит, Татьяна Степановна», диде. «Яши, Мансур Закирович», дип кабатлады хирург. Алар бүтән палаталарга кереп, башка авыруларның да хәлләрен белеп чыктылар. Аннары Татьяна Степановна үз эшенә, ә Мансур кабинетына китте. Чак кына бурып куелган радиодан музыканың талгын моңы сибелә иде.
Мансур бүлмә уртасында туктап, тыңлый башлады. Кем әсәре икән? Таныш та, тыңлаганы да бар кебек. Музыка тынды. Диктор медицина институты студентларының үзешчән концертын тапшырабыз, диде. Халык җыры Ак ярым. Башкара медицина институты студенткасы Асия Чудина. Мансур шул секундта радио алгыч эченә керердәй булды һәм җырның беренче юлларыннан ук аның халык җыры түгеллеген аңлады. Бу Гөлшәһидә җыры, Гөлшәһидә сагышы, Гөлшәһидә әрнүе һәм өмете иде. Сызлама, әрнемә юксынып йөрәгем, сагынып, саргаеп өзелмә үзәгем. Мәхәббәт бер генә, килми ул гел генә, карлыгач шикелле, кичекми һәр язда. Мансур тиз генә тәрәзә төбендәге ак чәчәкләргә карап алды. Диләфрүз аңа шушы ак чәчәкләрне генә түгел, Гөлшәһидәне дә бирде бит. Эй, Диләфрүз, Диләфрүз, нинди генә рәхмәтләр әйтергә сиңа. Ак чәчәкләр. Җиденче бүлек. Юматша белән кавышканнан соң, тормыш Диләфрүзгә үзенең ямен һәм тәмен көннән-көн күбрәк ача барды. Диләфрүз элек бу зур дөньяда япа-ялгыз ничек яши алгандыр да, Юматшаны күрмичә, аның белән сөйләшмичә, аның назларыннан исермичә ничек көннәрен үткәргәндер. Хәзер һич башка сыярлык түгел кебек. Әгәр бүген Диләфрүзне шушы тормыштан мәхрүм итсәләр, аерсалар, бу дөньяда ул бер генә көндә тора алмас иде шикелле. Хәзер ул әвәлгедән дә тырышыбрак эшли, укый, ире турында, өйе турында кайгырта һәм гаҗәп барысына да җитешә иде. Хәтта театрга, кинога да еш баралар. Элек бит ул кинога әллә нигә бер генә бара торган иде. Театрны әйтмисең дә инде. Бигрәк тә укуы җайга салынды Диләфрүзнең. Кирәкле барлык китапларны Юматша үзе табып алып кайта. Өйдә дә медицина китаплары күп. Юматша бер дә иренмичә сәгатьләр буе Диләфрүзгә дәрес өйрәнергә булыша. Кайчакта бөтен бер лекция укып бирә. Ул шундый аңлаешлы итеп сөйли, бик катлаулы сыман күренгән нәрсәләр дә ул төшендереп биргәч, ап-ачык була. Ләкин Юматша бер вакытта да менә мин нинди дип басым ясамый, киресенчә, гел Диләфрүзне мактый. Акыллым син минем, ди ул аңа сокланып карап. Тиздән мине дә узып китәчәксең әле. Җанга якын мондый минутларда Диләфрүз сөенеп туя алмый. Хыялы аңа тәрәзәдән генә карап торасыман тоела. Ул бит больницага аяк баскан көненнән үк врач булу турында хыяллана иде. Тормышка аяк күз белән караучы кеше буларак, ул үзенең хыялына җиңел генә ирешә алмаячагын аңлый иде. Ялгыз башың белән дөнья көтүләре бик читен шул. Ә бүген аның тормышы язгы елга кебек тулып, ташып, гөрләп ага. Аркылы тыкрыктагы көннәре дә төш кебек кенә булып калды. Әллә инде бәхете артык зур булгангамы, әллә инде бүтән бер сәбәптәнме, кайчакларда Диләфрүз үз бәхетенең зурлыгыннан үзе үк куркып, аның ныклыгына шөбһәләнеп куя иде. Гади бер сестрага өйләнмәсә, Юматшага дипломлы кызлар беткәнмени дип әйтүчеләр күпме булды. Булар бит бер колактан керә, икенчесеннән чыга торган сүзләр генә түгел. Аннары Диләфрүз үзе дә үз тиңе турында гына хыялланган иде. Юк, чын, кешеләр дөрес әйтә торганнардыр. Бу бер татлы төш кенәдер. Бәхете арту белән бер үк вакытта шушы көннән-көн яшерен үсә барган күңел шөбһәсе Диләфрүзне юк кына нәрсәләр өчендә тирән борчылырга мәҗбүр итә. Ә кайчакта хәтта бик авыр һәм көлке хәлләргә дә куйгалы иде. Бүген безнең җыелыш, соңрак кайтырмын. Борчылып торма, дип Юматша көндез үк Диләфрүзгә телефоннан хәбәр итеп куйган иде. Эштән кайтышлый Диләфрүз кибетләргә кагылды. Бер сумка азык-төлек сатып алды. Юматша кайтып кергәнче,
бик әйбәтләп табын әзерләргә булды. Үз башын тиз генә алмаштырып, нечкә биленә ак алъяпкыч бәйләп, эшкә дә кереште. Бүлмәсен дә җыештырды, тузаннарны да сөртеп чыкты, идәнне дә юып алды, ашамлыкларын да әзерләп өлгерде. Уңган киленнең ике кулына 100 эш булса да аз бит. Көзге алдына килеп азрак бизәнергә дә өлгерде. Юматшасына ул мөмкин кадәр матуррак булып күренергә тырыша иде. Звонок шалтырады. Кайтып та җитте дип очынып ишек ачарга йөгерде Диләфрүз. Ләкин ишекне ачкач, артка чигенде. Анда 5-6 яшьлек бала җитәкләгән бер хатын басып тора иде. Юматша Әхмәтшин шушында торамы? Дип сорады хатын. Аның тавышы да, күзләре дә әллә нинди сәер иде. Әйе, диде Диләфрүз әкрен генә. Аның тез буыннары калтырап китте. Керергә ярыймы? Рәхим итегез. Үзе өйдә юкмы әллә? Дип сорады хатын як-ягына каранып. Хәзер кайтырга тиеш. Ә сез кеме буласыз? Сеңлесеме? Иптәше, диде Диләфрүз хатынның күз карашыннан бөрешеп. Диде хатын сузып һәм үксеп елап җибәрде. Диләфрүз тәмам аптырап, бер бу сәер хатынга, бер балага карады. Йомры гына кара гына малай. Шикләнгән күзгә ни күренмәс. Әйе, малайның йөзендә нәкъ Юматша чалымнары барлы баса. Күзләре дә аныкы кебек шомырт кара. Диләфрүз кухняга чыкты. Стаканга су салам дигәндә, стаканы төшеп, шәлпәрәмә килде. Ах, дип кычкырып җибәрде Диләфрүз һәм идәнгә чүгеп, ватыкларны җыя башлады. Аннары яңадан идәнгә ташлады, яңадан җыйды. Ул икенче стаканга су салды һәм әле һаман да үксеп елаган хатын янына инде баягы көләч, бәхетле Диләфрүз түгел, бәлки кырыс сестра килеп чыкты. Шул чакта ишекне үз ачкычы белән ачып, Юматша кайтып керде. Аны күрүгә хатын урыныннан сикереп торды. Сез! Дип кычкырды. Диләфрүз бурылып кухняга атлады. Аның кулындагы стаканның суы чайпалып-чайпалып идәнгә түгелә иде. Дилә, су! Дип кычкырды Юматша. Диләфрүз суны раковинага түгеп, усалланып киткән күзләре белән иң башы аша ишеккә карап торды. Индәшмәде, кузгалмады. Дилә, су дим! Диләфрүз индәшмәгәч, Юматша үзе кухняга чыкты һәм пыяла ватыклары өстенә басып туктап калды. Аннары Диләфрүз кулындагы буш стаканны алып су агызды да, икенче кулы белән Диләфрүзне җитәкләп, хатын янына тартты. Хатын инде яңадан урындыкка утырган иде. Калтыраган тешләре белән стакан читенә тия-тия Юматша биргән суны эчте. Бераз тынычланды һәм әле агарынган Диләфрүзгә, әле Юматшага карап, «Зинһар, гафу итегез инде», диде борынын тарткалап. Мин нервынный, рәхмәт әйтим дип кенә кергән идем дә. Моңарчы берни белмәдем бит. Бүген генә әйттеләр. Шушы баламны коткарып, үзегез харап була язгансыз бит. Шуннан соң гына коты очкан Диләфрүзгә азрак җан керә башлады. Ә Юматша малайның башыннан сыйпап, урамда чана шуарга ярамый дип искәртте. Хатынны тынычландырып озатканчы байтак вакыт үтте. Ниһаять, ул бетмәс-төкәнмәс рәхмәтләрен әйтә-әйтә китеп барды. Ишек ябылгач, Юматша Диләфрүзнең ике беләгеннән тотып, күзләренә карады да, «Нигә булай курыктың?» дип сорады. Диләфрүз яңадан нурланып киткән күзләрен күтәреп, озын керфекләрен сирпи-сирпи, гадәтенчә башын каккалап алды. Йөзенең аклыгы әле бетмәгән, калтыравы да басылып җитмәгән иде. Курыкмыйча. Алайса, мин сине чынлап торып бер куркытыйм әле. Сәгать ничә? 7, бераз иртәрәк. Чәй ичик башта, тамак кипте. Юк, хәзер инде мин курыкмыйм, диде Диләфрүз һәм көлеп җибәреп, табын әзерләргә кереште. Юматша аңа карап сөенеп утырды. Диләфрүздәге балалык та, җитлеккәнлек тә, икесе дә ничектер бик табигый иде. Юматша әлбәттә хатын-кыз күңелен белеп бетерми. Шулай да бу куркулар, бер-береңә әле шикләнеп караулар, тора-бара яшьлек исәрлеге кебек үтәр дә китәр дип уйлый иде. Соңыннан шундый хәлләрнең кайчандыр булуына үзләре дә ышанмаслар, эшләре катып бер көләрләр. Ә бүген әле бу аңлашылмаулар йөрәкне әрнетә. Чәй эчтеләр. Ул арада сәгать суга башлады. 1, 2, 3,
дип санады Юматша күз кырые белән Диләфрүзгә карый. 8. Нәрсә юләрләнәсең дип сорады Диләфрүз. Синең бер кая да барасың юкмы? Дип сорады Юматша мәгънәле генә әйтеп. Сәгать нәкъ 8 бит. Тегүчегә барасы бар иде дә. Бар алайса? Юк, бүген бармыйм. Бүген синең белән генә буласым килә. Шул хәтле кутымны алды. Юматша аңа шаян гына карап алып, китап шкафы янына барды. Бер китап эченнән кәгазь кисәге суырып, Диләфрүз бәгырем, бүген кич сәгать 8-дә чаткы каршында көтәм. С. Дип, һәр сүзенә басым ясый укыды ул. Нинди ахмак язу укыйсың? Дип сорады Диләфрүз чынаяклар җыя. Менә үзең дә укы. Сиңа дип язылган ул. Оныткансың ахрысы. Диләфрүз язуны кулына алды да аптырап китте. Кайдан алдың? Дип сорады ул кызарып. Юматша китапны күрсәтте. Һәм кинәт барысы бер юлы Диләфрүзнең исенә төште. Сәләхнең Диләфрүзгә күз атып йөргән чаклары иде. Бер көнне ул эштән чыккан чагында Диләфрүзгә шушы записканы төртте. Күрәсең, ул кара җан этлеген иткән, Юматшага әләкләгән. Бу күптәнге записка. Кыз чактагы, диде Диләфрүз. Әле яңарак кына, хәзер мин бер нәрсәдән дә курыкмыйм дип әйтүенә карамастан, үзе шактый шүрләде. Кем язды? Сәләх. Избат итә аласыңмы? Әле Сәләх дигән сүз түгел. Аның Садрый да, Степан да, Сәлим дә булуы мөмкин. Тулысынча кул куйган берәр хаты яки запискасы юкмы? Юматша! Дип кычкырды Диләфрүз иренең алдына килеп басып. Сорау алумы бу? Нигә мине мыскыллыйсың? Бу түбәнлек, мин гаепсез. Һәм Диләфрүз өстәлгә капланып елап җибәрде. Уеннан уймак чыга диләр. Юматша үзенең уйламыйчарак сөйләшүе, урынсыз шаяртуы өчен соңыннан үкенеп бетә алмады. Диләфрүзне ул көч хәл белән генә тынычландырды. Дилә, мин сиңа бер әйткән идем инде, диде ул хатынының күз яшьләрен кул яулыгы белән сөртеп. Ахмак көнчелек миндә юк. Шаяртуымны да сизмәдең ахрысы. Мин гаепле. Җитди нәрсәләр турында шаяртып сөйләшүем өчен гафу үтенәм. Кыз чагында алган запискаларың өчен сине гаепләсәм, мин шыр тиле булыр идем. Ләкин бу почеркның Сәләхныкы икәнен ачыклау миңа бик кирәк. Моның өчен генә булай шаяртуыңны башыма сыйдыра алмыйм, диде Диләфрүз. Сәләхнең почеркы кирәк икән, иртәгә безнең больницага кил. Мин сиңа Сәләх кул куйган авыру тарихларын күрсәтермен. Берне түгел, 10-ны. Ләкин Диләфрүзнең моңа бик үк ышанып бетмәгәнлеге күренеп тора иде. Юматша бу почеркның Диләфрүзнең мәрхүмә апасы китабы эченнән табылган язуга охшаганлыгын әйтергә мәҗбүр булды. Юк, диде Диләфрүз. Мин хәтерлим, ул басма хәрефләр белән язылган иде. Зинһар, кешегә нахак яла якмагыз. Ул булай да әллә ниләр уйлап йөри. Гаепсезгә нахак яла якмас өчен дә хакыйкатьне ачыкларга кирәк, диде Юматша. Экспертиза шикле күренгән бик күп язуларны тикшергән. Ләкин нәтиҗә ясый алмаган әле. Ул бит аның кәгазен дә, карасын да игътибарсыз калдырмый. Белмим тагы, диде Диләфрүз апасын кызганып. Мискенемә үлгәч тә тынычлык юк. Тынычлык, Диләфрүзем, исәннәргә кирәк, диде Юматша һәм үзенең бүген гаҗәп бер хәбәр ишеткәнлеген сөйләде. Көндез ул тимер юл больницасында эшләүче бер таныш врачын очраткан. Ул аңа узган якшәмбедә бер мәҗлестә утыруларын сөйләгән. Мәҗлестә Фазылҗан Яңгура белән Гөлшәһидә дә булганнар. Очраклыгына туры килгәннәрдер, диде Диләфрүз. Анысын һич тә әйтә алмыйм. Шуннан соң нәрсә булганын тыңла. Кунакларның берсе әллә исерек баштан, әллә юри 2 яшьнең бәхете өчен тост күтәргән. Бөтен мәҗлес аякка баскан. Гөлшәһидә бик каты нәфрәтләнеп, Яңгурадан аңлатма сораган. Яңгура хәерле шаярту булсын дигән кебегрәк җавап биргән. Шуннан соң Диләфрүз куркып, син буларны Мансур абыйга да сөйләдеңме әллә? Дип сорады. Һәм Юматшаның җавабын ишеткәч, ачынып,
Эй, Юматша, ник син мондый эш эшләдең? Диде. Кешедән ишетелгән сүз бик авыр була ул. Хәзер инде Мансур абый нишли торгандыр. Эй, Юматша, Юматша. Кайчак бер дә уйламыйча эшлисең син. Чыннан да Юматша әле яңа гына үзенең хатасын аңлады. Ләкин ни хәл итәсең? Әйткән сүз аткан ук, кире кайтарып алып булмый. Ул бит Мансур янына иң яхшы ният белән, кыен чакта аңа терәк булу, Гөлшәһидәне яклау өчен генә барган иде. Дуга белән печән чабып кайтты булай булса. Чыннан да юләр икәнмен мин, диде ул, һәм бераз уйланып торгач, әгәр иртәгә больницага барып Гөлшәһидә белән сөйләшсәм ничек булыр? Дип сорады. Икенче ахмаклык ясама, Юматша, дип каршы килде Диләфрүз. Бу бит ике арада гына бетерелә торган сер. Мондый чакта арага иң якын дусны да кертмиләр. Йөрәк ярасы бигәрни бит. Син белмисең генә. Юматша хатынын кочты. Акыллым син минем. Алтыным. Икенче көнне Юматша больницада булды. Әмма Гөлшәһидә белән сөйләшмәде. Саматов язган тарихларны карады да, берсен айырып куйды. Ял көнне инде Юматша Сәләх квартирасының ишеген какты. О, нинди көтелмәгән кунак, дип каршылады аны аптырап калган Сәләх. Әйдәгез, рәхим итегез, диде ул сер бирмәскә тырышып. Юматша таягын почмакка сөяп, пальтосын, бүреген салды. Сәләхнең квартирасы тәртипсез тормыш белән яшәүче кешеләрнекенә хас иде. Өстәлдә аш калдыклары, юылмаган тәлинкәләр, тәмәке төпчекләре, идән тулы чүп, урындыкларда төрле кием салым чәчелеп ята. Күбесе керле. Сәләх үзе дә майкычан гына. Утырыгыз, диде ул урындык башындагы керле күлмәген алып, икенче урындык башына аткач. Кайдандыр диван артыннан ярты бутылка коньяк һәм лимон кисәге тартып чыгарды. Рәхим итегез, диде ул бер рюмканы кулына алып. Сезнең саулыкка. Юматша кыстатып тормады. Эчеп җибәрде. Икенчесен сала башлагач, бутылканы читкә этәрде. Сәләх, әйдә ирләрчә бер туры гына сөйләшеп алыйк, диде ул тәмәке кабызып. Эшләгән җиреңә барып, рәсми рәвештә дә сөйләшергә булыр иде. Ләкин икәүдән икәү минемчә әйбәтрәк. Сәләх батырлык өчен икенче рюмканы да каплады. Пожалуйста, диде ул мыскыллы елмаеп. Хәзер, как говорится, мин ихтибар үзәгендә. Минем турыда кемнең теле кычытса шул сөйли. Тик җитди булыйк, дип кисәтте Юматша. Мин телем кычытканга гына килмәдем. Әйтегез, бу язу сезнекеме? Юматша өстәлгә сары кәгазь салды. О! Сразу допрос. Нәрсә, хата киткәнме әллә? Анысы мине кызыксындырмый. Сезнекеме соң? Минем имзам торгач, минеке була. Алайса, бусы да сезнеке инде, дип, Юматша аның алдына икенче бер кәгазь кисәге куйды. Записканы укыгач та Сәләх аны йыртып ташларга омтылды. Йыртмагыз, бу фәкать фотокопиясе. Оригиналы ышанычлы җирдә, диде Юматша көлемсерәп. Минеке түгел бу язу, диде Сәләх әкрен генә. Юк, сез инде үзегезнеке икәнен әйтеп бирдегез. Кеше язуын йыртырга берәү дә омтылмый. Экспертизада сезнеке икәнен раслады. Хәтта бер үк кара белән бер үк вакытта язылган. Тарихта датасы да күрсәтелгән. Сез нәрсә? Диде Сәләх сикереп торып. Хатыныгыз кайчандыр минем белән гүләт иткән өчен суд аркылы үч алмакчы буласызмы? Утырыгыз, диде Юматша тыныч кына. Диләфрүзнең исемен телгә аласы булмагыз. Алтынга пычрак ябышмый. Мине сезгә үч кайтару тойгысы түгел, ә менә шушы кәгазь кисәге китерде. Хәтерегезгә төшерим. Сез бу записканы авыруга операция ясалыр алдыннан биргәнсез. Сез врач. Сез андый җитди сынау алдыннан авыруга психик травма ясауның җинаять икәнен яхшы беләсез. Димәк, сез Сәлимованы мораль яктан үтерүче.
Туктагыз, ахыргача тыңлагыз. Врач буларак, иң гуманный профессия кешесе буларак, сез мондый явызлыкны ничек эшли алдыгыз? Юматша аңа тешләрен кысып ачы нәфрәт белән карады. Сәләхнең кырылмаган йөзе тир белән капланды. Ул авыр сулап басып торды, эндәшмәде. Ничек сез шул хәтле түбән төштегез, иптәш врач? Сез үзегез үз дипломыгызны йыртып ташлагансыз бит. Сәләх урыныннан сикереп торды. Авырыны үзегез суйдыгыз да? Хәзер ялган кәгазьләр белән минем өскә аудармакчы буласызмы? Дип гасабиланып кычкырды. Юк, аудармый торыгыз. Юматша башын чайкады. Мин сезне ир кеше дип уйлаган идем. Чүпрәк икәнсез. Это еще как сказать. Ак чәчәкләр. Сигезенче бүлек. Сәләхнең бәләгә таруын, намус судына тартылачагын һәм бары тик авыруга сабышып йөрүе аркасында гына судның вакытлыча кичектерелеп торуын Яңгура да белә иде. Сәләх аңа үзе килеп сөйләде. Үзен коткаруны ялынып ялварып үтенде. Теләсәгез булдыра аласыз бит, диде. Әйе, әгәр теләсә, Яңгура моны гына булдыра ала иде. Ләкин Сәләх хәзер аңа сукыр бер тиенгә дә кирәкми иде. Сыккан лимон кабыгы белән бер иде хәзер ул Яңгура өчен. Һичбер иманы, принципы булмаган, бөтен максаты вак кәсептән, ягъни акча төшерүдән, җае туры килгәндә бер кичлек хатыннар белән кәеф сафа кырудан ары узмаган бу шакшы мәхлукны Фазылҗан эченнән аны гел шулай атап килде. Яңгура үз юлыннан бөтенләй алып ташларга булды. Актык килүендә ул Сәләхне куып чыгарды. Минем өемә яңадан аяк басасы булмады диде. Сәләх кыйнап сөрелгән эт шикелле башын түбән иеп, сүзсез генә чыгып китте. Ләкин Яңгураның җаны тынычланмады. Киресенчә, шомлана гына башлады. Бу эт тешләми калмас. Бер тешләмәсә бер тешләр дип уйлады. Соңгы вакытта Яңгура гомумән күңелендә сәбәпсез бер курку сизә башлаган иде. Җир тетрәү алдыннан, әле адәм колагы берни ишетми торган бер чакта киек җәнлекләр кайдадыр җир асты тирәнлегендә шаулаган гөрелтене сизеп, кара куркуга төшәләр һәм күзләре тунып кача башлыйлар ди. Вакыт-вакыт Яңгура да нәкъ шул киек җәнлекләр кебек кайдандыр бик ерактан дөбердәп килгән дәһшәтле тавышларны ишетә һәм кара куркуга чумып, качу турында уйлый башлый иде. Мәҗлесне ташлап киткән чагында Гөлшәһидә әйткән сүзләр исенә төшкән саен аның яңаклары кыза башлый. Хәзер инде ул теләсә генә нинди юллар белән булса да Гөлшәһидәне үзенеке итү турында уйламый. Ул хәтта бу хатынга күңелендә яхшы хис булуга гаҗәпләнә. Үзен иң зур ахмаклыкта гаепләргә әзер. Әйе, ул аңардан моны көтмәгән иде. Каршы торачагын белсә дә, бөтен мәҗлес алдында хурлыкка калдыруын көтмәгән иде. Ә Яңгура бары тик каршысында нык көч торганын сизгәндә генә чигенә торган иде. Үзеннән көчсезләрне ул күз дә йоммыйча таптап уза килде. Зиһене сафланган минутларда Яңгура бер нәрсәне ачык аңлый иде. Шулай да аның иң зур дошманы җан сораучысы Гөлшәһидә түгел, ә Мансурлар, Юматшалар, Әбүзәрләр, Габделкәримнәр. Чалдаев беренче булып аның гыйльми абруена шик төшерде. Мансур исә аны клиникада көннән-көн арткы планга рәхимсез рәвештә этә. Инде Яңгура түгел, Мансур Таһиров клиникада беренче хирург урынын алып бара. Шунсы тагын аянычлы. Яңгураның авызына гына карап торган сотрудниклары да хәзер кыен минутларда аңа түгел, ә Мансурга күбрәк мөрәҗәгать итәләр. Элек ул клиника миннән башка яши алмый дип уйлый иде. Ә хәзер клиниканың аңардан башка да бик шәп яши алганлыгын күрә. Аның элекке традицияләре әкрен-әкрен сүнә бара,
яңалары туа килә. Димәк, яңгура инде буш урынны биләү дәрәҗәсенә килеп җитә язган. Дөрес, тыштан әле бүген дә аның исеме шөһрәт нурында. Хөрмәт белән генә әйтелә. Ләкин кайчак кортлы алма да карап торырга кып-кызыл була бит. Ә урталай ярсаң, ташларга гына ярый. Мондый шартларда тәмам һәлакәткә очрамас өчен ниндидер сыгылма чаралар күрергә, минлекне дә авызлыкларга кирәк иде. Озак уйлаганнан соң, яңгура иң башлап Мансурга мөнәсәбәтен үзгәртергә карар итте. Ул Мансурның вакчыл түгеллеген, тырнак астыннан кирезләмәвен, үч сакламавын, туры, принципиаль икәнлеген күреп алган иде инде. Мондый кешене курыкмыйча якларга мөмкин. Һәм яңгура аның соңгы чыннан да кыю операциясын күтәреп мактап чыкты. Матбугатта зур гына мәкалә оештырды. Бүтән очракларда аның үз исем-шәрифләрен беренче абзацта ук әйтәләр иде. Бу юлы ул үзенең исемен актыктан гына әйттерде. Кагыйдә буларак, мәкаләләр җитәкчесе Фазылҗан Яңгура булган яки атаклы хирургыбыз Фазылҗан Яңгура шәкерте дип башлана иде. Моның белән генә дә шикләнмичә, бер көнне Мансурның үзен туктатып, шәкертләр остазларыннан уздырмасалар, фән бер вакытта да алга китмәс иде, диде. Үсешнең табигый законы бу, диалектикасы. Моны күрмәгән яки аңламаган җитәкче я сукыр, я надан. Шәкертләр һәм остазлар проблемасын без генә башламаган, без генә тәмамламабыз да. Мәңгелек проблема ул. Картлар җиңелә, яшьләр җиңә. Сез үзегезнең ассистент булырга хаклы икәнегезне яңадан күрсәттегез, Мансур. Рәхмәт, диде Мансур аңа каршы. Ләкин шәкертләр һәм остазлар проблемасы, минемчә, уйлап чыгарылган нәрсә ул. Монда берәү дә җиңми һәм җиңелми. Монда туктаусыз үсеш кенә бара. Яңгура шактый тынычланды. Ләкин өйгә кайтканнан соң күңелен тагын кара курку басты. Келәмдә артсыз кәвешләрен лыштырдата ишекле түрле бик озак йөрөнгәч, тәрәзә шторын кулы белән читкә этеп, тышка карап торды. Электр уты яктысында бөтерелеп биешкән эре кар бөртекләре ак күбәләкләрдәй авачык күренә иде. Килмешәкнекеләр кушаматлы күршеләренең малаеннан бала чакта ишеткән бер такмак күңеленә килде. Ябалак кар ява, яман хатын кыз таба. Ул сакау малай тәнкә карлар ява башлаган сайын гел шул такмакны кабатлый торган иде. Ябаяк кай ява, яман катын кыз таба. Урынга яткач та шул такмак Яңгураның күңеленнән китмәде. Ул тагын торды, тагын кәвешләрен лыштырдата ишекле түрле йөренде. Тагын тәрәзә янына килеп тышка карады. Буран һаман бурый иде. Ябалак кар ява, яман хатын кыз таба, дип яңадан кабатлады Фазылҗан күңеленнән. Йокы тәмам качкан, ә вакыт гүя мәңгелек агышыннан туктаган. Фазылҗан тагын ятты, тагын торды, тагын тәрәзәдән карады. Ә тел очында һаман шул бәйләнчек такмак әйләнде. Кинәт икенче бүлмәдә хатын-кыз елаган тавыш ишетелә башлады. Төн уртасында ишетелгән мондый шомлы тавыш болай да кара курку эчендә сыкранып яткан Яңгураның котын алды. Ул балдызының ишеген чыгып какты да: "Үкермәле, синнән башка да күңел каралган", дип җикеренде. Ябалак кар ява, дип көйләде Яңгура яңадан үз бүлмәсенә кайткач. Һәм шунда беренче тапкыр ябалак кар яуганда ни өчен яман хатын кыз табарга тиеш дип уйлады. Мөгаен, бу нинди булса ырым белән бәйләнешле иске бер такмактыр. Ә Яңгура профессор башы белән төн уртасында шуны мәҗнүн кебек кабатлап йөри. Аңа көлке булып китте. Ачуы да килде. Өстендәге халатын салып атты да караватына сузылып ятты. Күзләрен йомды. Үчиткән кебек күз алдында буран бөтерелә башлады. Ә күңеленнән сукыр чебен кебек бәйләнчек әлеге тиле такмак китмәде. Яңгураның йокысы йокы булмады. Төшендә дә шул мәгънәсез такмакны җырлап әдәм мәсхәрәсе булып йөрде. Аннары үзе яман хатынга әверелде. Аны этләр өйрө куа башлады. Ул чабарга тотынды. Чаба бер сазлыкка барып керде. Җирән суга батты.
Борын төбендәгенә акайган күзле, алап авызлы яшел бакалар бакыра башладылар. Шабыр тиргә батып уянды Яңгура. Торып су эчте. Тәрәзә янына барды. Ява икән әле дип күрсенде. Икенче бүлмәгә колак салды. Балдызы тынычланган. Тавышы тыны ишетелми иде. Нинди озын төн. Очы-кырые юк кебек. Ятып-ятып та йоклый алмый интеккәч, Яңгура ут кабызып кулына китап алды. Ләкин бер-ике бит укыды да китабын кире куйды. Башка берни дә керми, укыйсы да килми иде аның. Бер вакыт ул кинәт күзен ачты. Ишек төбендә йыртык күлмәкле, ялан аяклы Сәләх басып тора иде. Кулында пычагы да бар. Яңгура куркып кычкырып стенага таба йылышты. Өрәк юк булды. Галлюцинация, диде Яңгура үз-үзенә. Больницага Яңгура көндезге сәгать 12ләр тирәсендә генә китте. Карны караш идиләр. Кичә кичтен ката яуган кар бүген ире беткән. Элекке карларны да бетерә язган. Тик күләгәле урыннарда гына актаплар күренә. Урамнар чамасыз пычрак. Больницага Яңгура элеккечә ышанычлы адымнар белән килеп керде. Әйтерсең, төнге саташулары булмаганда, йөзе дә элеккечә тәкәббер һәм салкын. Тик кечкенә күзләре генә борчулы. Әмма аларны да күзлек пыялалары яшерә иде. Баскычта аңа Самуил Абрамович очрады. Ул биреп күрештеләр. Аннары Яңгура «Нинди яңалыклар бар?» дип сорады. Самуил Абрамович больницага яңа салынган бер авыруның «Мине Фазылҗан Җангирович үзе карасын» дип үтенүен әйтте. Яңгура бер юлы шиккә төште. Берәрсе котыртмаганмы? Ләкин тыштан шөбһәсен сиздермичә диагнозын сорады. Самуил Абрамович әйткәч, алайса иртәгә кадәр генә түзәрлек икән, иртәгә карармын диде. Яңгура кабинетына юнәлде. Бераздан рөхсәт сорап аның янына Юматша керде. Яңгура аңа карата да үзенең фикерен үзгәртергә дип тора иде. Юматша яшьләр арасында сәләтле генә хирургларның берсе. Әгәр бүтәннәргә койрык булып дорфалык күрсәткән икән, аны да Яңгура онытыр. Яшь чакта кем генә сикереп сугарга яратмый. Рәхим итегез, утырыгыз, диде Яңгура. Бик вакытлы килдегез әле. Нәкъ сезнең турыда уйлап утыра идем. Я, тыңлыйм, Юматша. Һәм Яңгура сиңа асла үпкәм юк дигән шикелле елмайды. Мине Фазылҗан Җангирович һаман да шул Сәлимова вакыйгасы борчый бит, диде Юматша әдәп белән генә. Нинди Сәлимова? Диде Яңгура. Һәм күзләрен кыса төшеп егеткә ерактан карады. Сезнең операция өстәленнән торып киткән Сәлимова. Яңгураның яңа калкымы тартышып куйды. Нәрсә? Әллә кабердән кайтканмы? Дип сорады. Аннан кайтмыйлар, диде Юматша җитди генә әйтеп. Ләкин исәннәрнең онытырга хаклары юк. Яңгура үзен тыныч тотарга теләп, карагыз әле, Юматша. Былтыр янган әвеннең төтенен быел эзләп баш катыру нигә кирәк ул? Дип сорады. Бигрәк тә сезгә. Вакытында ул турыда мәгънәсез шау-шу минемчә җитәрлек булды. Әйе, шау-шу булды. Ләкин хакыйкать ачылмый калды. Бу мәсьәләне кузгатмаугызны үтенәм, Юматша. Ул миңа булай да бик кыйбатка төште. Мин иң яхшы шәкертемне җуя яздым. Сез дә аңа гомерегез белән бурычлы. Аны да борчымыйк. Мине дә зинһар борчымагыз. Аннан башка да мәшәкатьләрем җитәрлек. Бу сүзләрне әйткәндә Яңгураның уңайсызлануын, йөзенә кызыллык йөгерүен Юматша ачык күрде. Әллә чыннан да ташларгамы? Кеше үтенә бит, күз яше белән диярлек үтенә бит, дип уйлады ул. Фазылҗан кебек минлекле кешенең булай инәлүе эшеннән бәлки тагын да ныграк үкенә торгандыр әле. Аннары остазыңны хөрмәт итә белергә дә кирәк. Мансур да, Диләфрүз дә кирәкми дип торалар. Ләкин әгәр бу үзенә җил тиюдән курыккан вак җанның бер риялануы гына булса, ул чагында вөҗданыңа ни әйтерсең? Юматша тешләрен кысты. Теш уртларын авырттырганчы кысты. Аннары икләнүләрен ташлагандай зур башын чайкап алды.
Сезне борчымыйча мөмкин түгел шул, Фазылҗан Җангирович. Менә шушы язуны гына укыгыз әле. Юматша мәрхүмәнең китабы эченнән табылган язуның фотокопиясын өстәлгә куйды. Яңгура язуга тиз-тиз күз йөртте. Сез инде бу ахмак язуны конференциядә сенсация өчен бер укыган идегез. Әйе, укыган идем. Ләкин ул чакта бу язуның сезнең кушу буенча язылуын белми идем. Нәрсә? Как вы смеете? Яңгура ачудан кара көеп, йодрыгы белән өстәлгә шап итеп сукты. Шундый ахмаклык эшләргә сез мине кем дип беләсез? Юматша аз гына да каушамады. Фазылҗан Җангирович, зинһар, кызмыйча сөйләшик. Җитди мәсьәлә бит. Ахмак мәсьәлә. Бәлки, әмма сезнең моңа катнашыгыз юк икән. Юк дип әйтегез. Өстәл сугу белән генә беркемне дә ышандырып булмый. Минем шаһитым бар. Шаһит дигән сүз Яңгураны куркытты булса кирәк. Ул үзе дә сизмәстән: "Кем? Кем?" дип кычкырды. "Нинди подлец миңа яла ягарга җөрьәт итә?" Ул тагын күзлеген йолкып алып, үзенең кып-кечкенә күзләрен Юматшага батырды. "Шантаж! Не позволю! Мин ул яла ягучының күзен төртеп тишәчәкмен." Юматша урыныннан кузгалмыйча аңа тыныч кына карап торды. Фазылҗан Җангирович, шулай да уйлагыз әле. "Бутамагыз мине!" диде Яңгура кыза барып. Юматша ишеккә юнәлде. Ул ишекне ачуга Сәләх килеп керде. Йөзен сакал-мыек баскан. Аны күргәч, Фазылҗан барысын да аңлап алды. "Подлец!" дип кычкырды. Аннары аяк тибәргә тотынды. "Вон! Вон!" Сәләх маңгай астыннан карап, азрак чайкала төшеп басып торды. Иреннәре кыйшайды. "Мине бузау дип уйладыгызмы? Сез минем артка типкәч тә." "Замолчите!" Сәләх бераз эндәшми торды. Аннары: "Соң инде", диде. "Сез мине менә шушы кешегә барып сөйләргә үзегез мәҗбүр иттегез." "Юк, мошенник!" Яңгура бармак янады. "Юк, әгәр шундый җинаять эшләгәнсең икән, җавабын да үзең бир. Кит! Югал күз алдымнан!" Яңгура аркан борылды. Сәләх мыскыллы көлемсерәп: "Фазылҗан Җангирович, бу бит..." Ул тагын Юматшага кулы белән күрсәтте. "Шул бер записканы гына белә. Ә без синең белән күбрәкне беләбез." Ул борылып ишеккә таба атлады һәм ишек төбендә туктап, иң башы аша: "Эшләр зурга китсә, барлык карталарны ачып салачакмын. Миңа үзең беләсең, Алла да бер, шайтан да бер." Бүлмәдә тирән тынлык урнашты. Шул тынлыкта тыштагы күгәрченнәр гөрләве, чыпчыклар чыркылдашуы, балалар көлүе тагын да яңгырабрак ишетелде. Һәм мондагы күңелсез вакыйга бөтенләй мәгънәсез булып калды шикелле. Ниһаять, Яңгура кулын күзләреннән алды. "Миңа да суд ясамакчы буласызмы?" дип сорады. "Юк, Фазылҗан Җангирович", диде Юматша. "Әгәр Сәләх әйткәннәр дөрес булса, сез үзегез үзегезгә суд ясарга тиешсез. Намуслы врачлар законы буенча." Юматша чыгып китте. Яңгура өстенә түшәм ишелеп төшкән шикелле креслога сеңеп утырды. Байтак вакыт ул аңына килә алмады. "Үземә үзем суд ясарга?" дип әкрен генә сорады ул. "Үземә үзем суд ясарга." Яңгура атылырга яки агу эчәргә тиешме? Юк. Мин профессор Коломнин кебек ахмак түгел әле. Аннары мин кокаин да кулланмаган. Кинәт ул урыныннан сикереп торды. Кабаланып кәгазьләрен җыя башлады. Ә ул акны-караны күрмичә түбәнгә төшкәндә, киемнәр биреп торучы карт санитарка щетка белән аның пальтосын чистарта иде. "Машина чәчрәткән ахрысы, Фазылҗан Җангирович. Тәмам пычранып беткәнсез." Яңгура аның кулыннан пальтосын тартып алды һәм рәхмәт тә әйтмичә чыгып китте. Ә өенә кайткач, бүлмәсе буйлап
Сәләхне эт итеп сүгә-сүгә кабаланып арлы-бирле йөрде дә, закускасыз нисез коньяк эчә башлады. Балдызы кайтып кергәндә, ул яхшы ук исергән иде инде. «Нинди бәйрәм, нинди туй, җизнәкәй?» дип сорады Илһамия мыскыллы көлеп. «Тормыш ямьле. Менә шуңа бәйрәм, балдызкай». Илһамия шыркылдап көлеп җибәрде. «Белмәгәнмен, юкәдә икән шикләвек». Һәм ул ялангач иңбашларын уйнатып алды. «Син минем алда болай ялтырама?» диде яңгыра, тонган күзләре белән балдызына карап. Билгеле, моңарчы да балдызына яңгыраның күзе төшми түгел, төшә торган иде. Үзе яшь, үзе ярыйсы шибәр, шуның өстенә яхшы ук назлана да белгән, пешеп җиткән кыз яңгыраның нәфесен еш кузгата иде. Ләкин ул тыела белә иде. Аек чакта күңелендә ни булса, исергәч телендә шул. «Хәзер яз, балдызкай. Канның уйнаган чагы. Белмәссең, әллә ниләр булып куюы бар. Саклана төш», диде, һәм авызын йырып көлә башлады. «Сиңа белергә вакыт, җизнәкәй», диде Илһамия күзләрен уйнатып. «Балдыз сөю язык диләр. Акыллы җизниләр язык казык башында дип җырлыйлар». Иртән балдызы белән бер караватта уянгач, яңгыраның күзләре шакмак булды. Ул аңа коты очып карап торды. Күңелендә туган беренче тойгы балдызын буып үтерү һәм гәүдәсен вак-вак кисәкләргә турау теләге иде. Аннары ул авыру кешеләргә генә хас тыелгысыз бер көлү белән көлә башлады. Илһамия йокламый ята иде. Керфекләрен аз гына ачып, җизнәсенә шаян гына елмайды. Ак чәчәкләр. Унынчы бүлек. «Өйләнәсеңме, юкмы, юньсез баш?» диде Фатихәттәй Мансур эштән кайтып кергәчтә. «Кайчанга хәтле мин сиңа ишек ачып, аш пешереп торырга тиеш?» «Ну, игәүлисең дә инде, Фатихәттәй. Килен төшеп, үзеңне чаптыра башласа, соңыннан миңа үпкәләмәскә», дип көлде Мансур. «Авыз йырма», диде аңа каршы Фатихәттәй. «Патшага баш имәгән башым синең хатының алдында гына коелып төшмәс әле. Яхшы белән яхшы, дус белән дус, дошман белән дошман була беләбез. Хөррият заманын үзебез ясадык». Әле революциягә кадәр көннәрдән бер көнне Фатихәттәй бүтән асрауларга ияреп, Воскресенскийга демонстрация карарга барган булган. Әллә кайдан гына атлы казаклар килеп чыкканнар да, демонстрациячеләрне камчылар белән кыйнарга керешкәннәр. Берсе Фатихәттәйнең дә сырт буена сызган. Андый чакта сайлап тормыйлар бит. Шуннан соң чынында ни булганын тарихчылар белә. Фатихәттәй үзе булай сөйли иде. Янәсе ул ачуы килеп, җирдән таш алган да атлы казакның башына кундырган. Аңардан күреп башкалар да таш ата башлаганнар. Нәтиҗәдә хөррият булган. «Дәвәти өйдәме?» дип сорады Мансур. «Өйдә булмыйча, ул синең кебек карт буйдак түгел?» «Алайса әйдә», диде Мансур Фатихәттәйне җитәкләп. «Эшегезгә дә сүзем бар». «Сүзең булса бар, дәвәтиең белән дәваниеңә сөйлә, мин ни?» «Юк инде», диде Мансур елмаеп. «Мине синнән дә күп тиргәүче булмады. Инде вакыты килеп җиткәч, күләгәгә посма, Фатихәттәй». Алар залга чыктылар. Мәдинә ханым белән Әбүзәр абзый диванда сөйләшеп утыралар иде. Мансур Фатихәттәйне дә алар янына утыртты һәм үзенең киңәшәсе барлыгын, өйләнергә чамалап торуын әйтте. Ул кызарды, пеште, яулыгы белән маңгай тирен сөртте. Картлар өчесе дә тып-тын утырдылар. Фатихәттәй ничектер сыгылып калды. «Кемгә?» дип кырыс кына сорады ул. «Беләсең инде»,
Каян белик дибез? Казанда кызлар күп. Гөлшәһидә белән вәгъдәләштек. Бары тик шуннан соң гына картларга җан кергәндәй булды. Ә Фатихәттәйнең авызы колакларына җитте. Кайчак тиле авыздан да акыллы сүз чыга икән, диде. Бала турында сөйләштегезме? Ни ди? Дип сорады Мәдинә ханым Мансурдан. Бала турында? Диде Мансур бераз аптырап. Ул аның барлыгын белә ич. Белү бер хәл, диде Мәдинә ханым. Шулай да бу турыда алдан сөйләшеп кую хәерлерәк. Әнә Илһамия башта ук баланы әбисенә олактырам дип әйткән ди бит. Фатихәттәй ачуланып кулын селекте. Эй, таптың кем белән чагыштырырга? Гөлшәһидә акыллы, баланы рәнҗетмәс, диде Әбүзәр абзый сабыр гына. Юк, туганый, дип Мәдинә ханым аңа каршы килде. Бу мәсьәләдә ирләр белеп бетермәгән нәрсәләр бар. Хәтерлисезме? Гарнитур Хәйруш Рәүиләсе нинди акыллы кыз иде. Бала өстенә килгәч, соңыннан нишләп беттеләр? Судларга кадәр барып җиттеләр бит. Ачык иттереп сөйләшмичә, мин үземнең Фатихамны бирә алмыйм, Мансур. Үзебез яшәрәк булсак, әйтеп тә тормас идем. Хәзер мин ярым сукыр, туганый да картайды, Фатихәттәй дә. Ә бала тәрбия сорый. Уйга калдылар. Мәдинә ханым дөресен әйтә иде. Күптән инде яшь бала тавышы ишетелмәгән, аның шуклыгын оныткан һәм үзенә бер төрле тыныч та, салмак та олылар тормышы белән генә яшәгән бу семьяга Гөлчәчәк яңалык кертеп кенә калмады. Бу семьяның тормышын асылда үз җаена көйләде. Аның аерылгысыз бер кешесе булып китте. Монда утыручылар ахыр килеп, кытылгысыз булган тәкъдирдә Мансурның икенче квартирага күчүенә риза булсалар да, Гөлчәчәкне үзләреннән җибәрмәячәкләр иде. Ярый, Мансур дус, диде Әбүзәр абзый уңайсыз тынлыкны бозып. Безне үз күреп, киңәшеп, рөхсәт сорап зурлавың өчен рәхмәт. Гөлшәһидәгә һич бер каршы сүзебез юк. Безнең семьяга керердәй акыллы кеше. Бала мәсьәләсендә үзара аңлашырсыз. Әбүзәр абзый урыныннан торып үз бүлмәсенә китә башлаган иде, Фатихәттәй туктатты. Бәрәш, диде ул ике кулын чабып. Шуның белән Сабранҗыны япмакчы буласызмы? Карап торам да үзегезгә ис акылларым китә. Соң сез бу дөнья кешеләреме? Курчак туе түгел лабаса, аңа әзерләнәсе бар. Шушы мунча кебек каралып беткән квартирга килен төшермәкче буласызмы оялмыйча? Анда шкатур купкан, монда ярты стена төртсәң ишеләргә тора. Паркет такталары баскан сайын җир бакасы кебек аяк астыннан котны алып сикереп чыгалар. Почмак сайын китап өелгән. Әлдә ярый, Йөз Мөхәммәд урыныжмакта булгыры өй түбәсе белән батареяларны төзәтеп бирде. Югыйсә барыбыз да чыпчыклар кебек катып үлгән булыр идек. Мансур бу бүлмәләргә гомерендә беренче кергән кеше кебек башын күтәреп карады. Фатихәттәй әйткәнчә үк булмаса да, түшәмнәр, стеналар чыннан да шактый каралган шул. Ләкин ремонт башласаң, ярты елсыз очына чыга алмассың, анысы бәхәссез. Аннары ремонт вакытында бу кадәр китапны кая чыгарып бетерәсең? Әйтсәм әйтим инде, диде Фатихәттәй, ирләрнең аптырап калуларын күргәч. Бер квартирга ремонт ясата алмаган кияүгә доктор дип кенә мөккиббән китмәс идем әле. Кияү булса ут булсын, ут булмаса юк булсын, шул. Ир егеткә ремонт түгел, кала салдыру ни почем? Монысын ишеткәч, ирләр шаркылдап көлеп җибәрделәр. Хәзерге заманда кала салу бер ни түгел, диде Әбүзәр абзый. Өй ремонтлау бөек проблема. Эй, сөйләмәсәне ачуымны китереп, диде Фатихәттәй фырылдап. Таш пулатлар салдырган кеше сөйләсә дә ишмәсәм, ярый әле Гөлшәһидә килен больницагызга канат салдыра башлаган. Югыйсә, йөрдегез гомер буе сыңар канат белән. Хак сүзгә җавап юк, диде профессор көлемсерәп. Мин биреләм, Мансур. Син ничек уйлыйсың? Әйе, Фатихәттәй мәсьәләне кабыргасы белән куйды, диде Мансур башын кашып.
Ремонта аның маштерлар эше. Әллә ни баш ватасы юк, дип Фатиха әттәй яңа мәсьәләне күтәрде. Аш-суны кем әзерли, продуктыны кем таба? Мине ишәк итеп базардан сумка белән ташытмакчы буласызмы? Карагыз аны, больницагызда бәлкем берәр кибет директоры ята торгандыр. Булай чакта сорамыйсыз да сорамыйсыз. Туйда гөнаһысы юк аның. Туйда патшалар да ярдәм сораганнар. Алдан әйткәнем булсын. Туй дип кенә 2 кулыма 2 сумка тотып, көн-төн базар юлын таптар хәлем юк. Әйттем дә кистем. Фатиха әттәй кул кырые белән өстәлгә дә сугып алды. Булса инде чыннан да патшаларча, Фатиха әттәй, дип елмайды Әбүзәр абзый. Ультиматум. Шул ук кичне Мансур юматшаларга чапты. Һәм Фатиха әттәй куйган проблемалар турында сөйләп бирде. Әлбәттә, ул көлеп сөйләде, ләкин шул көлү артында яшеренгән аптырау авачык күренеп тора иде. Минемчә, Фатиха әттәй мәсьәләне бик урынлы, бик вакытлы күтәргән, чорт возьми, диде юматша җанланып китеп. Диләфрүз, син кайда? Кил әле монда, дип кычкырды кухняга чыккан хатынына. Аз гына көтегез, пәрәмәчләрем яна. Ташла пәрәмәчләреңне, монда зуррак нәрсә янарга тора әле, дип көлде юматша. Һәм Диләфрүз бер тәлинкә пәрәмәчне алларына китереп куйгач, аңа карап, беләсеңме, җаны, буларның эшләре харап бит, дип Мансурга ымлап алды. Фатиха әттәйнең ультиматумыннан шүрләп, Мансур өйләнмәскә булган. Ник? Дип курыкты Диләфрүз, иренең шаяртуын төшенеп бетмичә. Квартир ремонтлыйсы бар, аннары туйга азык-төлек кайгысы. Без кавышканда шундый проблемалар туган иде микән, Диләфрүз? Хәтерләмисеңме? Мактанмасана инде, диде Диләфрүз чак кына кызарып. Ул әле яңа гына иренең шаяртуын аңлап алды. Мансур абый, синең гомереңне коткарып калган кеше. Кулыңнан килә икән, авыр көнендә аңа булыш. Күрдеңме? Диде юматша Мансурга күз кысып. Безнең брат белән хәзер ничек кенә командовать итәләр. Үзе хатынының акыллылыгыннан бик канәгать иде. Ярар, дус, кысыр хәсрәттән башыңны кайгыга салма, рәтләрбез. Туй кайчанрак була? Тамак кычытамалай. Югыйсә, Диләфрүздән хәзер бер рюмкада алып булмый. Әҗәл даруы итеп сорасаң да бирми. Менә әле син килгәнгә генә кызылны чыгарып куйган. Мансур абый дип үлә инде. Телеңә бик салынма, диде Диләфрүз кызарып. Шәнечке белән кадармын. Бу ремонтны башласаң, туй киләсе елсыз булмастыр ахрысы, диде Мансур хафаланудан арына алмыйча. Киләсе елга кадәр саргайтыр идегез Гөлшәһидә апаны, диде Диләфрүз чәй агызып. Сөйләшеп кенә утырмагыз, пәрәмәчне дә ашагыз әле, Мансур абый. Рәхмәт, Диләфрүз. Кай арада булай ашка ыстарып киттең әле? Юматша тагын шаяртып куйды. Син дә көттең? Бик саргаймадың әле. Ачуымны китермәле, Юматша. Мансур бу 2 яшькә карап сөенә һәм теге вакытлары исенә төшеп, эшеннән уйлап та куя иде. Юк, ул Диләфрүз белән бу кадәр табигый, бу кадәр самими яши алмас иде. Юматша белән Диләфрүз арасында ниндидер гармония бар. Кухнядан шат күңелле балалар тавышы ишетелә башлады. Дилбәр апамның балалары кунакка килделәр, диде Диләфрүз. Юматша шунда ук алтын егетләр, дип балаларны мактарга кереште. Өлкәне инженер диярсең. Бүтән техника яңалыкларын белә. Кечкенәсе Юрий Гагарин булам ди. Кайда торалар? Әтиләрендәме? Дип сорады Мансур. Юк, интернатта. Үги ана кулында булуга караганда, анда әйбәтрәк, Мансур абый. Тәрбия дә күрәләр, үз башлары да бүтән. Атна сайын безгә кунакка киләләр. Әтиләренең барып караганында юк. Мансур сүзсез генә чәен булгатты. Аннары шулай аска караган килеш көлемсерәп, бездә дә бала проблемасы килеп чыкты бит әле, дип өй халкының фикерен сөйләп бирде. Мансур абый, диде кинәт Диләфрүз кызара төшеп. Нигә сез ирләр гел шундый? Ремонт, азык-төлек, әйтерсең дөнья шуларга терәлгән. Барыгыз, Гөлшәһидә апа белән аңлашыгыз. Гөлшәһидә апа бала турында сезгә әйтми булмагандыр инде. Тик игътибар гына итмәгәнсездер. Мансур бераз уйланып утырды да һәм: "Чын бит әйтте",
диде. Акыллы син, Диләфрүз. Шуннан соң Мансур, хуҗаларга рәхмәт укып, урыныннан торды. Булак буйлап кайтып барганда, көтмәгәндә аңа Гөлшәһидә үзе очрады. Юрий Мансурны күрер өчен чыккан идеме ул, яки очраклы булдымы, анысы ачылмый калды. Әмма Гөлшәһидә шунда ук Мансурның уйчанлыгын күрде һәм сәбәбен сорады. Мансур бутала-бутала аңа сөйләп бирде. «Эй, Мансур!» дип гаҗәпләнде Гөлшәһидә. «Шуны да төшенмәгәч, Гөлчәчәкне нигә кыерсытыйм ди?» Урамнан яшел күзле такси узып бара иде. Мансур аны кул күтәреп туктатты да, Гөлшәһидәгә «Әйдә, утыр, киттек!» диде. «Кая?» дип аптырап сорады Гөлшәһидә. «Безгә, картларга әйтәбез». «Мин болай гына киенмичә генә чыккан идем», дип йомшак кына каршы килде Гөлшәһидә. «Синең киемең түгел, үзең безгә кирәк. Рәхим ит, утыр». Гөлшәһидә машинага кереп утырды да, Мансурның кулыннан тотты. Берни әйтмәде. Ул каушаган иде. «Мансур», диде аннары әкрен генә, «әйдә башта үзебезнең элекке таныш урынга, Фукс бакчасына барыйк. Истәлекле урындыгыбызда әзрәк утырып торырбыз». Ачык тәрәзәдән йөзгә дымсу җил бәрә. Чын яз килеп җиткән. Һава төтенләп тора, җылы. Мондый җылы төннәрдән соң Иделдә боз шаулап ага башлый. Ак чәчәкләр. Унберенче бүлек. Искегә тимә, исең китәр диләр. Ремонтка җиңел кулдан гына тотынганнар иде, шак каттылар. Стеналарны, түшәмнәрне өр-яңадан диярлек штукатурларга, тәрәзә төпләрен алмаштырырга, паркетны яңартырга, электрны яңадан үткәрергә кирәк булды. Иске китап шкафлары, моннан 20-30 еллар элек кагып-сугып кына ясалган стеллажлар, стенага сөялгән килеш торсалар да, урыннарыннан кузгата башлагач, ишелделәр дә төштеләр. Инде килеп, алебастр, акбур, цемент, буяу, клей, паркет такталары һәм ремонт өчен кирәкле бүтән әйберләрне эзләп табуы үзе мең бәла булды. Шулай да чарасына керешкәч, вөҗүткә чыкмый калмый инде. Мансур белән Юматша телләрен салындырганчы чапсалар чаптылар, әмма кирәк әйберләрне булдырдылар. Ләкин өй эче мәхшәр шикелле иде. Бөтен дөньяны китап баскан. Мастерларның исләре китә. Алар башларын гына чайкыйлар. Профессор булыр өчен ай-һай күпме китап укырга кирәк икән, диләр. Мастерлар әйбәт кешеләр туры килде. Тырышып, эшне эш дип, иң мөһиме сузмыйча эшләделәр. Мансур белән Юматша аларга гел булышып йөрделәр. Гөлшәһидә дә еш килде. Әбүзәр абзыйга мастерлар арасында иң ошаганы кызыл агаччы карсак Лотфулла булды. Ул үзен «Мин потомственный мастеровой» дип атады. Аның бабалары балык бистәсендә атаклы көмешчеләр булганнар. Татар арасында бик үтемле булган йөзек, беләзек, чулпы, колак алкасы, каптырма әйберләр куйганнар. Соңыннан һөнәрләре дә алмашынган. Үзләре дә төрле җирләргә, Казанга, Уфага, Алабугага таралып беткәннәр. Лотфулланың бер бабасы Алабугада Стахеев дигән байның атаклы мебельләрен ясашкан икән. Ул мебельләрнең кайберләре әле дә Алабугада бар ди. «Күрсәң, Әбүзәр абзый!» дип Лотфулла авызын йомды. «Зиннәтнең зиннәте! Күзеңне ала алмыйсың! Бер гомер торганнар инде, ә үзләре бүгендә өр-яңа шикелле. Заманында Стахеев үзен Идел Кама буеның он патшасы дип санаган диләр. Ә хәзер исеме дә онытылган. Оста кулы ясаган әйберләр агачтан гына булсалар да, һаман яшиләр әле. Әткәй мәрхүм әйтә торган иде. Патша патша түгел, хезмәт патша. Минем үземнең дә Әбүзәр абзый
бабайлардан, әткәйләрдән килгән маһирлыгым бар. Мактануым түгел. Шкафларны ясап китергәч күрерсез әле менә. Мин болай аерым кешеләргә эшләп йөрмим. Сезгә килүемнең сәбәбе бар. Әнкәй мәрхүм миңа нәзер әйткән иде. Моннан әллә 30, әллә 40 ел элек сез аны үлемнән коткарып калган булгансыз. Заманында, дир иде әнкәй мәрхүмә, Әбүзәр докторны ризалата алмадым. Инде синең кулыңнан эш килә. Бер шкаф ясап бир үзенә истәлеккә дир иде. Моңарчы дөнья мәшәкатен куа-куа, миңа да ничектер туры килмәде шунда. Ай ярымнар вакыт үткәч, ниһаять эшнең очы бераз күренә башлады. Идән буяулары кибүгә, әйберләрне кире олы якка күчерделәр. Ә мастерлар Мансур бүлмәсен, кухняны һәм Фатихәттәй бүлмәсен ремонтларга керештеләр. Монда мәшәкать азрак иде. Кухня, ванна бүлмәсе һәм туалет электән үк кафелләп эшләнгән иде. Хәзер сипләргә генә туры килде. Ниһаять, Лотфулла оста стеллажларны, китап шкафларын ташый башлады. Чыннан да кулы алтын икән агайның. Барысы да аның эшеннән бик канәгать булдылар. Әбүзәр абзый балалар кебек сыкланып, шкафларны төрле яклап карап чыкты, елмайды, башын чайкады, кулы белән сыпыргалады. Сез канәгать булсагыз, миңа артык берни дә кирәкми, диде Лотфулла тыйнак кына. Акча өчен эшләгән эш түгел, әнкәй мәрхүмәнең васыятен үтәдем. Буяуга манчылы беткән алъяпкыч бәйләгән, агара башлаган кыска чәчле, башына елпәк түбәтәй каплаган тәбәнәк кенә буйлы агай үз эшенә. Шкафлар инде урыннарына куелган иде. Бер читкәрәк китеп сөенеп карап торды да: "Ярар, игелеген күрегез", диде. Һәм шкаф янына килеп: "Менә монда минем клеймәм, Әбүзәр абзый. Кояш сүрәте. Гарантия дигән сүз, әлегечә әйтсәк. 1 еллык, 2 еллык түгел, гомерлек." Бу вакытта инде июнь килеп җиткән иде. Тәрәзәләр ачык, бүлмәләрдә җиләс җил уйнаклап тора һәм актыккы буяу исләрен өрә иде. Сәгать 7ләрдә Гөлшәһидә килде. Бүген аның завод амбулаториясендә приемный көне булганга, бераз соңгарак калган иде. Китап шкафларын, пыялалы стеллажларны күргәч, ул да таң калды. "Менә монда мастерның тамгасы бар", диде Әбүзәр абзый аңа бик зур сер әйткән шикелле итеп. Лотфуллага берәү дә матурлык фәнен өйрәтмәгән, ә нинди матур итеп эшләгән. Сәнгать бу. Сәнгать. Җаны гына юк, диде профессор тирән сокланып. Укымышы да булмаган Лотфуллаларга мондый матурлык хисе кайдан килгән, дип сорады ул һәм үзе үк җавап та бирде. Халык күңеленнән. Ул анда мәңге яши. Гөлшәһидә үз шатлыгын уртаклашырга ашыкты. "Сезгә әйтмәдем бит әле, Әбүзәр Гиреевич. Ялкынлы фотометрны бүген ниһаять көйләдек бит. Иртәгә кереп карагыз, зинһар." "Кем? Шәйхук булыштымы?" Ялкынлы фотометр кайткач, аны көйләп урнаштыру бик мәшәкатьле булды. Башта пожарниклар, аннары Горгаз аптыратты. Аннары инженер таба алмыйча йөдә беттеләр. Шуннан соң Әбүзәр абзый: "Булмаса, Шәйхукны гына чакырыгыз", диде. "Әйе, шул", диде Гөлшәһидә. "Дөрес, инженер да тапкан идек. Инженер үзе дә әйтте, әгәр Шәйхук булмаса, үземә генә кыен булыр иде", диде. Әбүзәр абзый үтә кәефләнде. "Мишәр әйтмешли, баш бар ул Шәйхукта. Әгәр заманында ул Шәйхукларга, Лотфуллаларга уку да эләккән булса, алар дөньяны шаккатырырлар иде. Борчаны дагалаган тулы сулагайлары тукымы ишалар. Мин, Гөлшәһидә, шундый халык талантларына гомерем буе гашык." Инде китапларны шкафларга, стеллажларга тәртипләп урнаштырасы бар иде. Әбүзәр абзый әллә ничә тапкыр туганыен телгә алды. Әгәр аның күзләре яхшы күрсә, аңардан да оста төзүче булмас иде, диде. Урнына куелмаган, кирәк вакытта табып булмый торган китап югалган китап ул, дип Әбүзәр абзый Мансур белән Гөлшәһидәгә китапларны нинди тәртип белән урнаштырырга кирәген сөйли башлады. Учы булмастай күренгән эшләр дә бер бетә икән. Менә әйбәтләп җыештырылган, иркенәеп һәм яктырып киткән залда бөтен семья табын янында җыелды. Гөлшәһидә әле күченмәгән иде. Шимбә көн кич күченергә дип сүз куештылар. Көндез эштән соң Гөлшәһидә белән Мансур язылышырга барачаклар. Сәгать 6ларда, 7ләрдә
якын кардәшләр өчен генә мәҗлес булачак. Туйны әзерләнергә бераз вакыт булсын дип, икенче якшәмбегә калдыру мәслихәт күрелде. Гөлшәһидә уйчанланып калды. Кичен озата барган чагында Мансур да моңа игътибар итте. «Ни булды?» – дип сорады. Гөлшәһидә башын түбән иде. Бераз аска карап барды. Аннары Мансурга карап, «Мансур, син бер дә пошынмыйсыңмы?» – дип сорады. «Мин әллә ничек, ышанып та бетмим кебек. Күңелем нигәдер урынында түгел шикелле. Тагын әллә ниләр булыр төсле». «Юк, хәзер берни дә булмый», – диде Мансур Гөлшәһидә үткәннәрне искә төшерә дип уйлап. «Борчылма, Гөлшәһидә. Шимбә көн иртәнге 6-7 шыбырдап яңгыр явып узды. 9 Гөлшәһидә эшкә барырга дип өйдән чыкканда, күктә бер генә болыт кисәге дә калмаган иде инде. Күк гөмбәзе тагын да биегрәк күтәрелгән сыман, үзе чип-чиста, зәп-зәңгәр, һава сулап туймаслык дәрәҗәдә саф һәм татлы. Тротуарлар кибеп килә, бөтен җирдә яшеллек шаулый, койма артларында шау-чәчәктә утырган алмагачлар, чияләр күренеп кала. Хәзер инде бу урамда 1-2 катлы иске йортлар бөтенләй диярлек калмаган. Алар урынында яңа таш йортлар калкып чыккан. Урамга асфальт җәелгән, яшь агачлар утыртылган. Менә шул яшь агачларның бөдрә яшел яфраклары урамга кабатланмас бер ямь бирә икән. Гөлшәһидә ерактан ук капка төбендә Мортаза бабайны күрде. «Исәнме, бабай?» – диде Гөлшәһидә аңа ачык йөз белән. «Иске йортлардан бу урамда синеке генә калган ахырсы?» «Озакламый минекен дә сүтәбез диләр», – диде карт. «Безгә дә ванналы, газлы тормышның тәмен татып калырга чират җиткән диләр». «Ә бакчаң?» – дип сорады Гөлшәһидә. Теге вакытта ул аның бакчасын кайтарткан һәм Мортаза бабай яңадан чәчәкләр үстерә башлаган иде. «Яңасын үстерербез, кызым. Тагын да матуррагын, зуррагын. Хәзер таш йортларда да бакчаларга урын калдыралар». Гөлшәһидә аңардан күп итеп чәчәкләр әзерләвен үтенде. «Була, була. Туеңа дигәннәрен махсус үстерәм». Больница бакчасы алдында Гөлшәһидә янә туктады. Яшеллек шундый куе. Больница бинасы бөтенләй күренми. Нинди матур саф яшеллек. 1-2 атнадан яфраклар аз гына карасулана төшәр. Аларда мондый саф ям булмас инде. Бу саф яшел ямгә бүген карап калырга кирәк. Туйганчы карарга кирәк. Больницага керү белән үк Гөлшәһидәне телефонга чакырдылар. Мансур икән. Хәерле иртә теләп, кәефен сорады. «Борчылма, һич борчылма. Көн яктысында мин моңсулана белмим», – диде Гөлшәһидә. «Ике бәхет бергә туры килми диләр диюендә. Кайчак килә икән ул». Бүген Гөлшәһидә белән язылышырга барасы көндә Мансур йөрәген кулына алып үлемнән коткарган теге егетне терелтеп өенә кайтара иде. Сәгать 10-нарда автобуска төялеп, егетнең иптәшләре килеп җитте. 20дән артык кеше, бөтен бригада. Хәзер инде Мансур егетнең зур химия заводы төзелешендә монтажчылар бригадиры булып эшләвен, бу бригадага беренчеләрнең берсе итеп коммунистик хезмәт бригадасы исеме бирелүен дә белә иде. Озакламыйча егет яңадан төзүчеләр сафына басачак. Егетнең иптәшләре арасында кызлар да бар. Кайсы икән сөйгәне? Әнә берсе иң алда басканы толымын бер сүтеп, бер үреп тора. Шунысы микән? Мансур түбәнгә төште. Врачлар, сестралар барысы вестибюльдә җыелганнар иде инде. Мансур ишекне ачарга кушты. Тышта гармун уйнап җибәрделәр. Ишектән бер төркем яшьләр белән әлеге озын толымлы кыз да йөгереп керде һәм егетне муеныннан кочып үпте дә башын күкрәгенә салды. Гүя ул аны хәзер беркемгә дә бирмим дия иде. Иптәшләре белән шаулашып, гөрләшеп, бик җылы итеп күрешкәннән соң, егет Мансур алдына килде һәм аның кулын ирләрчә кысты. «Рәхмәт, Мансур абый», – диде. Аннары Татьяна Степановна каршына килде. Аңа да чын күңеленнән рәхмәтләр әйткәч, бүтәннәрнең кулларын кысып чыкты. Кыз бер генә минутка да аның кулын ычкындырмады. Аның күзләрендә курку да, шатлык та. Кинәт ул аңына килгәндәй, иптәшләре кулларындагы чәчәкләрне алып,
врачларга, сестраларга өләшә башлады. Менә алар яшьләргә генә хас бер күңелле шау-шу белән ишек алдына чыктылар. Гармун уйный-уйный автобуска утырдылар. Аннары машина кузгалды, ачык тәрәзәләрдән кул булгадылар, егетнең бәхетле йөзе янә бер күренде дә юк булды. Гармун тавышы да өзелде. Шулай алар бүтән тормышка, зур эшләргә киттеләр. Ә врачлар, сестралар, санитаркалар яңадан үзләренең мәшәкатьле хезмәтләренә, авырулар янына таралыштылар. 15-20 минуттан Мансур яңадан операция өстәле янында иде инде. Бүген җиңел операцияләр генә. 12-нче яртыда ул эшен төгәлләп тә өлгерде. Аннары кайтырга җыена башлады. Гөлшәһидәгә шалтыратты. Трубканы Диләфрүз алды. «Кайтып китте инде», – диде ул шат тавыш белән. «Мин дә хәзер кайтам». «Кара, кичекмәгез, Диләфрүз», – диде Мансур. Мансур халатын салды. «Барыгыз, кайтыгыз инде, Мансур Закирович», – диделәр иптәшләре. Алар Мансурның бүген нинди бәхетле көне икәнен беләләр иде. Мансур иптәшләренең тәбрикләүләренә елмая-елмая эшләпәсен киде, плащын беләгенә салды. Шул чакта телефон шалтырады. Кайсыдыр трубканы алды да: «Мансур абый, сезне?» – диде. «Гөлшәһидә», – дип шатланып, Мансур трубкага үрелде. Әмма трубкадан Самуил Абрамовичның борчылу тавышы ишетелде. «Мансур Закирович, сез китмәдегезме әле?» «Мин беләм, ләкин бер кая да китмәгез. Беркем китми. Тимер юл станциясендә зур авария. Берничә минуттан безгә имгәнүчеләрне китерә башлыйлар. Хәзер министр килеп җитә. Барыгыз да үз урыннарыгызга. Операция блогын әзерләргә». Мансур трубканы кыскан килеш катып басып торды. Самуил Абрамович трубканы куйган, ту-ту дигән тавышлар гына ишетелә иде. Ә Мансур әле һаман трубканы ычкындырмый басып тора. Тимер юлда авария. Бу инде сугыштагы кебек. Нинди операцияләр буласын, күпме буласын, күпме дәвам итәсен алдан берәү дә белми. Иптәшләр, тимер юлда авария. Барыгыз. Операция блогын әзерләгез. Мансур башына эшләпә кигән, беләгенә плащын салган килеш әле тагын 1 минут чамасы аңын җыйгандай басып торды. Аннары тиз генә Гөлшәһидәләр больницасына шалтыратып, Диләфрүзне сорады. «Әле генә кайтып китте», диделәр. Өйгә шалтыратты. Анда да җавап бирүче булмады. Ә больницада инде ыгы-зыгы башланган кызыл хач машиналары бер-бер артлы капкадан керәләр иде. Гөлшәһидәгә хәбәр итә алмавы өчен сызланып, Мансур халатын киде һәм операционныйга йөгерде. «Мин үзем Гөлшәһидә Бәдриевнадан гафу үтенермен», диде аңа каршы очраган Самуил Абрамович. «Менә Гөлшәһидәнең өй адресы», диде Мансур. «Менә записка, бик үтенәм. Кемне булса да җибәрегез». Самуил Абрамович язуны халат кесәсенә тыкты да ашыгып китеп барды. Гафу үтенермен имеш. Эш гафу үтенүдәмени? Гөлшәһидә дә кеше бит. Аның да үзе өчен генә яшисе килгән минутлар булырга тиеш. Бигрәк тә шундый көнендә. Мансур вакытында килмәгәч ул пышына башлар, әллә нәрсәләр уйлап бетәр. Хәтере дә калыр, рәнҗир дә, хурланыр да, әллә миннән башка да. Имгәнүчеләр бик күп иде. Мансур башка хирурглар кебек үк башын күтәрмичә эшләде. Берсен өстәлдән алып китүгә икенчесен, өченчесен китереп салдылар. Барысының җәрәхәтләре зур. Кайберләренең хәтта аяк-кулларын кисәргә туры килде. Ниһаять, Мансур операционныйдан чыкканда караңгы төшеп килә иде инде. Самуил Абрамовичны күргәч, Мансур: «Записканы Гөлшәһидәгә җибәрдегезме?» – дип сорады. Самуил Абрамович аптырап, кулын халат кесәсенә тыкты һәм Мансурның запискасын чыгарды. Мансур агарынып китте. «Нинди мәхшәр иде бит! Тәмам!» – дип аклана башлады Самуил Абрамович. Мансур халатын салып ыргытты да аска йөгерде һәм баскычның яртысында туктап калды. Аста Диләфрүз белән Гөлшәһидә култыклашып басып торалар иде. «Гафу ит», – диде Мансур Гөлшәһидә алдына килеп, баш иеп. «Бездә... Беләм, син борчылма. Иртәгәге көндә безнеке иш», – диде Гөлшәһидә әкрен генә. Һәм: «Бик арыдыңмы?» – дип, аның чәченнән сыпырып алды. «Өйдә дә беләләр. Борчылма».
ак чәчәкләр. Уникенче бүлек. Туйны шауламыйча гына, зурдан купмыйча гына үткәрергә булганнар иде. Чакырласы кунакларның исемлеген төзи башлагач, бер мәҗлескә түгел, икегә дә сыйып бетмәгәнлеге күренде. Туган тумача да шактый, дус иштә, кайсының хәтерен калдырасың? Туй булай да үпкәсез булмый диләр. Киңәшә торгач, беренче мәҗлескә туган тумача һәм кардәш ыруларны, икенчесенә дус ишләрне, өченчесенә яшьрәкләрне чакыру кулайрак булыр дигән фикергә килделәр. Син, Гөлшәһидә былбылым, диде Мәдинә ханым, үз ягыңнан тиешле кешеләреңне берсен дә калдырма. Авылдан дип тартынып торма. Гөлшәһидәнең авылда да әллә кеме юк иде. Шул бер Сәхиб Җамал җиңгәсе бар да, Бибисара апасы белән Әхлетдин бабай. Врачлар белән сестралардан 2-3 кеше килсә. Мансур белән дә киңәшкәч, Гөлшәһидә район больницасына шалтыратты һәм Бибисара апага туйга кемнәрне чакыруын әйтте. Хәзер туйга кадәр Гөлшәһидәнең аш-су әзерләнүдән кала иң зур мәшәкате өйне бизәү иде. Иске, авыр һәм еллар үтүдән каралган, чынаяклары кителеп беткән люстрларны яңалары белән алмаштырдылар. Яңа китап шкафлары үзләре генә дә бүлмәләрне бизәп тора иде. Шул шкаф башларына матур вазаларда куеп чыккач, бүлмәләр тагын да ямьләнеп китте. Яңа нәфис тәрәзә башлары, үтә күренмәле зәңгәр-су пәрдәләр, ишен һәм төсен туры китереп эленгән ишек чаршаулары бүлмәләргә янә бер матурлык истәде. Бүлмәләр иркенәеп, бигәеп киткән сыман булдылар. Элекке Венеция күренеше картинасына да яңа рам ясаттылар. Шуңа туры килә торган берничә эстамп та сатып алып белгәч, зур зал хәзерге заманга хас җиңел бер төскә керде. Аның каравы Әбүзәр абзыйның кабинетына әллә ни яңалык кертеп булмады. Әбүзәр абзый үзенең күнеккән дөньясыннан аерылырга теләмәде. Аның кабинеты үзенең сырлы китап шкафлары, статуэткалары, алтын рамлы миниатюралары, төрле илләрнең сәнгать әйберләре, ниһаять борынгы яшел постаулы өстәле, биек артлы култыксалы креслосы һәм өстәле өстендәге бронзадан куелган ау эте сыны белән борынгы музей почмагына охшый иде. Ләкин чәчәкләр бу бүлмәгә дә кереп утырдылар. Гөлшәһидә үзе хәзер иң бәхетле көннәрен кичерә иде. Баштарак аңа ничек дип дәшәргә дә белми аптырап торган Гөлчәчәк бер көнне табын янында, бөтен семья алдында әнием дип әйтте. Шулай диюе белән бала бөтенесен куандырды. Чөнки һәр кайсы аның нәкъ менә шушы минутта ятимлектән котылуын аңладылар. Аш-су әзерләшергә читтән кешеләр чакырдылар. Мәдинә ханымның элек-электән килгән таныш аш-су осталары бар иде. Авылдан чакырылган кунаклар 2-3 көн алдан килеп төштеләр. Гөлшәһидә үз адресларын биргән булса да, алар Хәтирә апаларга туктадылар. Бу өйдә элек бер тапкыр булып киткән Әхлетдин бабай белән Сәхиб Җамал җиңги, якын туганнарын сагынып килгән кешедәй, Хәтирә апа һәм Асия белән 2 куллап күрештеләр. Бибисара түти белән таныштырдылар. Сәхиб Җамалның кулында фирүзә кашлы беләзек. Йөзе теге вакыттагы кебек ябык түгел, ит кунган, сәламәтлегеннән һич зарланмады. Мансурга 1000 рәхмәтләр укыды. Әхлетдин абзый да сакал-мыекны төзәттереп, кием салымында әзрәк шомартканга, теге вакыттагыдан күп яшь күренә иде. Башында яңа кара түбәтәй. Алданрак килеп төшүебез өчен гаеп итмәсеннәр дип, Хәтирә сезгә тукталдык инде, диде ул. Хатын-кыз яхшы түгел, фәлән түгән, көтүбез белән барып төшкәч, шәһәр халкы яратып бетермәс дип, юл буе кулак итемне ашадылар. Мин әйтәм, Хәтирә андыйлардан түгел. Асия минем үз кызым кебек. Так что хафаланмагыз. Өйгә кунак килсә, ям керә, диде Хәтирә апа. Без бик шат, Әхлетдин абзый. Хәзер Гөлшәһидә күчеп киткәч, өебездә яман суда. Туй беткәнче үзебездә торып торырсыз. Ыгызыга арасында олы кешеләргә кыен булыр югыйсә. Анысы инде Хәтирә ял итергә килүебез түгел дә, булдырып, ярап булса дигәндәй, кулдан килгән хәтле булышырга исәп бар иде.
Бибисара белән Сәхибҗамал килен аш-суга бик оста. Теге бу йомышка чабарга, утын вакларга дигәндәй. Таза, мәһәбәт Бибисара апа урындыкны шыгырдатып утырды да, стенадагы Шамаилгә күз төшерде. Ул үзе укый яза белмәсә дә, Шамаилләрнең Коръән сүзе икәнен ишеткәне бар иде. Динле кешеләр ахрысы, күңелләре булсын дип ике кулын күтәрде. «Я, бер Фатиха», диде. Иреннәрен әзрәк кыймылдатып, ияк өчен сыпырып алды. «Иегезгә бәрәкәт явып торсын». «Амин, шулай булсын», диде Хәтирә апа. «Кызым, әллә йөгереп кенә Гөлшәһидә апаңнан сөенче алып киләсеңме?» «Кирәкмәс, кызым, кирәкмәс», дип туктатты Әхлетдин бабай Асияне. «Бераз хәл алгач, үзем барып килермен бүлнискә. Җайлап әйтәсе сүзләрем дә бар. Юл газабы, гүр газабы диләр иде, Хәтирә түти чын икән», диде Бибисара апа табын янына утыргач. «Автомобильдә килә-килә эшләрем катып бетте. 25 ел авылдан чыкканым юк иде. Бу хәлләрне белсәм, тагын шул хәтле чыкмасам да риза икән». «Эй, Бибисара апа, юкны сөйләмәле», диде аңа каршы Сәхибҗамал җиңги. «Кеше чын дип ышаныр тагы. Автомобиль арба түгел. Көн сайын Казанга барсам да риза дип сөйләнеп килдең ич». «Һай, Сәхибҗамал җаным. Кадагый кешегә әзрәк иркәләнергә дә ярамый имеш. Мин бәлкем әнә Әхлетдин үзешчәнгә катнашкандагы шикелле репетиция ясый торганмындыр. Элекке заманда кодагыйлар күрше авылдан килсәләр дә, юлларыгыз бик яман дип 3 көн зарлана торганнар иде. Безгә дигәч, Казан хәтле Казанга килеп тә базарны күтәрергә ярамый имеш». Әхлетдин бабайның хатын-кыз сүзендә эше юк. Ул кухня ишеге төбендә капчыгының башын шишеп, Асияне янына чакырды да: «Булары, кызым, сиңа дип атап алып килгән күчтәнәчләрем», диде. «Миңа?» дип гаҗәпләнде Асия. «Әйе, кызым, сиңа да әниеңә. Монысы урман чикләвеге, синең кебек нечкәбилләр ашы. Бусы нәрсә икән? Юкә балы икән. Телең синең былай да бик тәмле. Докторлар әйтә, йөрәккә шифасы була балның. Монысы булыр миләш кагы, чәйгә салып эчәргә бик яхшы, бигрәк тә мунчадан соң. Бусы атланмай. Сиңа әзрәк тазарырга кирәк. Югыйсә сөякләрең беленә. Әнә теге мич буендагы кәрзиндә күкәй. Кәрзине базарга йөрергә дә ярар. Үзем үрдем. Көяз кызларга нинди кәрзин ошаганын беләм мин. Акъяр кызлары: Әхлетдин абзый, миңа бир дә, миңа бир дип шак тартып алмадылар. Юк, мин әйтәм, бу Казанның беренче шибәренә сезнең әле үсәсегез бар. Ә менә монысы чаңгыда шуганда кияр өчен бияләй белән җылы оек баш». «Бу кадәр бүләк миңа?» Асия гаҗәпләнеп әле Әхлетдин бабайга, әле әнисенә карады. «Миңа бияләйләре генә, ашамлык әйберләрен Гөлшәһидә апаларга бирегез». «Гөлшәһидә апаларыңның өлеше особый акыллым. Булары сезгә дигәне. Теге вакытта бик ошатып кайтып киткән идем үзеңне. Мин үзем, Асия кызым, полный музыкан кеше. Хәзергесе заманда туган булсам, бәлкем, үзешчән композитор да булган булыр идем. Яраткан кешеләрем дә полный музыкан кешеләр генә. Музыка ул кош теле кебек. Кеше теле әйтеп бирә алмаганнарны әйтә». «Әни, бу хәтле әйберне нишләтәбез инде?» Хәтирә апа да ни әйтергә белми торды. «Ал, диде Бибисара апа Асиягә. «Кеше яхшы күңелдән китергән икән, карышма. Казаннан кайтканнан бирле исемеңне теленнән төшерми. Бөтен акъяр егетләрен сиңа гашыйк итеп, кызларыбызны көнләштереп бетерде. Син радиода акъярымны җырлаган көнне гармунчыларыбызның күзләрен ачырмады. Уйнасагыз, менә шулай уйнагыз, җырласагыз, менә шулай җырлагыз. Койрыгын борган кәҗә бәтие кебек мә кычкырмагыз», дип үчекләп йөрде үзләрен. «Эй, Әхлетдин бабай, сез мине тәмам хур иткәнсез», диде Асия иркәләнеп. «Һей,
дип сузды карт күңелле тавыш белән. Әхлетдин бабаң бу мәсьәләдә авторитет. Белеп сөйли. Районда үзешчәннәр ярышканда Әхлетдинне юкка гына член жюри итеп сайламыйлар инде. Так что сөйләсәм, белеп сөйлим. Шәйләр эшкәч, Әхлетдин бабай Гөлшәһидәне күрергә дип больницага китте. 3 хатын самавыр яңарттылар да тагын табын янына утырдылар. Такта чәйгә индийскийны кушып, бик тәмләп, ашыкмыйча гына, тыныч кына, сүзнең кадерен белеп, җаен китереп сөйләшә эчтеләр. Асия үз бүлмәсенә кереп, дәресләренә утырды. Хәтирә түти, диде Сәхип Җамал җиңги маңгаена чыккан тир бөртекләрен яулыгышы белән сөртеп. Шакыргач килүен килдек тә, күңелем бердә тыныч түгел. Кодаларыбыз бик зур кешеләр. Ә безнең күчтәнәчләребез дә авыл чагына, үзебез дә туфракта аунап үскәннәр. Безнең Гөлшәһидәбез зур түгелмени? Дип Бибисара апа аңа каршы килде. Кияү бик зур булса да, делегат түгел әле. Туктале, Бибисара апа, диде Сәхип Җамал җиңги. Үлчәү тәлинкәләре дә тигез итеп салмасаң, берсе өскә күтәрелә, икенчесе аска төшә. Хәтирә апа аны тынычландырырга тырышып, "Юк, Сәхип Җамал, алай һич борчылма", диде. Зур кешеләр булсалар да, үзләре бик простой, бик ачык кешеләр. Үзең беләсең, кияү бигрәк тә сөйкемле. Бер катлы Бибисара яңадан үзенекен кайырды. Анысы инде Хәтирә безнең Гөлшәһидәбез кебек үк сөйкемле сөяк булмас, диде. Бриллиант йөзек кашы, Болгар нәселеннән. Самавырның янтайтып агызырлык та суы калмагач, янә бер яңарттылар да тагын чәйгә утырдылар. Бу юлы сүз туй турында барды. Яңадан Сәхип Җамал җиңги үзенең борчуларын әйтте. Ятимә булып үсте шул былбылкаем. Бәхетсезлеге дә булды. Кыз чагында җыйганнары барысы да югалып бетте. Кода белән кодагыйга берәр затлы нәрсә алалды микән? Кияү бүләге бармы? Туй булгач, халык арасында йөзенә кызыллык килмәсен иде дип әйтүем инде. Гөлшәһидә кайбер бүләкләрен Хәтирә апага күрсәтеп, аның белән киңәшеп алган иде. Сәхип Җамал җиңгине тынычландырыр өчен Хәтирә апа шуларны бераз арттыра төшеп тә сөйләде. Элек тә татар хатын-кызлары арасында бирнәне арттырып мактау гадәте булган бит. Шул хәтле үк тырышканмыни җаным, дип чын күңелдән сөенде Сәхип Җамал җиңги. Синең дә ярдәмең тигәндер инде, Хәтирә апа. Рәхмәт үзеңә. Хәзерге яшьләр үзләре генә белеп бетерми инде андый эшләрне. Әпен-төпен иттерәләр дә гомергә бер килә торган шатлыкның ямен китәрәләр. Сүзгә мавыгып сизми дә калдылар. Кайчан ишек ачылган да, кайчан Гөлшәһидә, Әхлетдин бабай һәм Мансур килеп кергәннәр. Гөлшәһидә йөгереп килеп җиңгәсенең муенына сарылды. Аннары Бибисара түтине кочты. Өчесенең дә күзләреннән яшь бәреп чыкты. Сезнең белән күрешергә дә онтып торам, дип Гөлшәһидә Хәтирә апага үз бүлмәсеннән йөгереп чыккан Асиягә омтылды. Мансур кунаклар белән дә, Хәтирә апа һәм Асия белән дә бик ягымлы итеп күреште. Сәхип Җамал җиңгинең сәламәтлеге турында сорады. Бибисара апа кеше ишетмәгәндә генә Сәхип Җамалның колагына пышылдап алды. Икесе дә бик пар килгәннәр икән. Нәфисә апа килә алмадымыни? Дип сорады Гөлшәһидә. Мин дә киткәч, ул да киткәч, больницаны кем кулына калдырасың? Диде Бибисара апа шаян да җитди дә әйтеп. Михаил Михайлович ялда, Нәфисә күп итеп сәлам әйтте, чакырган өчен рәхмәт укыды. Әхлетдин бабай әйберләрен кухнядан чыгарып, Гөлшәһидә белән Мансурны янына чакырды да, «Аз булса да күп итеп алыгыз инде безнең шул күчтәнәчләрне», диде. Җәмәгать тарафыннан әманәт итеп әйтеп җибәрелгән булгач, миңа әйтеп тапшыру шарт. 2 тәпән бал, 2 чиләк май, 2 чиләк эремчек, 3 кәрзин йомырка, ит, каз, тавык, калганнары... Ул 2 чемоданга күрсәтте. Таба ашлары. Сез акылдан яздыгызмы бу кадәр бүләк алып килергә? Диде Мансур гаҗәпләнеп һәм уңайсызланып. Кияү, диде Бибисара бераз мутланып. Иң зур бүләгебезне тартып алганда, безне кызганмадыгыз.
Вак төягенә калгач кына алай итмәгез инде. Гөлшәһидәбез миллион тапкыр кадерле дә. Бибисара яулыгычы белән күз яшен сөртеп алды. Ни хәл итәсең? Ак ярда ата-бабадан килгән гадәт шундый кияү. Яшьләргә бөтен авылыбыз белән булышабыз, диде Әхлетдин бабай. Менә ак сакалым, әгәр юкны сөйләсәм. Җәйнең иң матур вакытында парлашып кунакка килсеннәр дип тә әйтергә куштылар. Минем хәтер тишек иләк, коелганчы әйтеп куйганым яхшы. Түбән оч мәликәсе Гөлшәһидә җибәргән даруларың өчен бик зур рәхмәт укыды. Даруларың бик килешкән икән үзенә. Хәзер тагын таптаза йөгереп йөри. Индифферентны дару җибәргән идем, дип елмайды Гөлшәһидә Мансурга. Бергәләп чәй эчкәннән соң башта таксига утырып, кунакларны алып китмәкче булганнар иде, картлар риза булмадылар. Алдан ризык барсын, диделәр. Йола шундый. Шуннан соң Мансур, Гөлшәһидә һәм Әхлетдин бабай өчәүләп әйберләрне алып киттеләр. Аннары Мансур кунакларны һәм Хәтирә апаны ала килде. Беренче мәҗлес җомга көн үтте. Шимбә көн кич Таһировлар квартирасына икенче мәҗлескә Казан медицина дөньясының шәшәге җыела башлады. Беренче көнне китерелгән бүләкләргә дә хәйран калган Сәхибҗамал җиңги белән Бибисара апа бүген китерелгәннәренә тәмам шаккаттылар. Бер исле майлары гына да бала коендырырга җитәрлек иде. 30 пар кунак килде. Кемнәр генә юк иде алар арасында. Олылары да, урта яшьтәгеләре дә, аннан яшьрәкләре дә. Ирләрнең кайберләре озын ак чәчле, сакал-мыеклы мәһәбәт кешеләр. Хатын-кызның кием салымы бигрәк затлы. Алкалары, муенсалары, беләзек йөзекләре күз явын алып, җем-җем итеп кенә торалар. Ниһаять, кунакларны каршы алу шау-шуы беткәч, барысын да табынга чакырдылар. Яңадан бер мәл ыгы-зыгы булып узганнан соң, барысы да утырыштылар. Гөлшәһидә белән Мансур түрдә. Бер якларында Сәхибҗамал җиңги белән Мәдинә ханым, икенче якларында Әбүзәр абзый. Беренче көндә Әхлетдин бабай да табынга утырды. Бүген ул аяк өсте торып кунакларны сыйлап йөрде. Килүе белән үк Фатихәттәй белән дуслашып алган. Бибисара апа кухнядан да чыкмады. Бик кызык вакытларда гына авызын яулык чите белән каплап, ишектән карап торды. Мәҗлесне ачып, Әбүзәр абзый берничә сүз әйтте. Яшьләргә матур, тигез һәм бәхетле тормыш теләп, беренче тостны күтәрде. Аннары мәҗлесне алып барырга мәһәбәт сакаллы бер кешене тамада итеп сайладылар. Авызына шайтан төкергән кеше булып чыкты. Бөтен мәҗлесне көлдерә-көлдерә сөйләгәннән соң, Мәдинә ханым белән Әбүзәр абзый һәм Сәхибҗамал җиңги исәнлегенә айрым-айрым тостлар күтәртте. Шуның артыннан ук тын алырга да ирек бирмичә дигәндәй: "Хөрмәтле Николай Максимович, рәхим итегез. Күп тә сөйләмәгез, аз да сөйләмәгез, шамасын белеп кенә", дип артист Любимовка мөрәҗәгать итте. Николай Максимович торып аякка басты да, ике кулын күкрәгенә кушырып, яшьләргә көлемсерәп карый-карый башын чайкады. Ул әле бер сүз дә әйткәне юк. Халыкның авызы инде йырыла башлады. "Нинди пар килгәнсез. Матурлыгыгыздан өй балкый", диде ул. "Сезгә атап әйтәсе сүзләремне энҗе мәрҗәннәрдән генә тезәр идем дә, аның остасы..." Николай Максимович икенче якта оялып кына утырган Зиннуровка бармагы белән төртеп күрсәтте. "Әнә, мин үзем, дуслар, 40 тапкыр үлеп, 40 тапкыр терелгән кеше. Дөресрәге, терелтелгән кеше. Рәтем бөтенләй китә башлагач, әнә Әбүзәр Гиревич, Гөлшәһидә ханым, һәм менә уң ягымда утырган сөекле Маһирә Хәбировна, Вера Павловна һәм Алексей Лукич мине туңдырып куеп, 5000 елдан соң гына терелерлек итәргә уйлыйлар. Ул арада минем барлык ширләр туңып бетәргә, мин үзем 25 яшьлек егет хәленә кайтып, үземнән 5000 яшькә кеше кызга өйләнергә тиешмен. Шунда утырганнар, барыгыз да туйыма рәхим итегез. Ләкин аңарчы бу дөньяда яшәүем өчен докторларның аякларына баш ияргә әзермен. Әлбәттә сезгә көлке. Сезнең бавырыгызда таш юк, йөрәгегез инфаркт кичермәгән. Сезне чалкан яткырып, атналар буе акбур белән сыйламаганнар. Торып йөрмәсен дип,
чалбарыгызны салдырып бикләп куймаганнар, диде ул кулы белән бөтен табынны урап. Мин бу тостны авырулар авырмасын, врачларга эш калмасын дип күтәрер идем дә. Әбүзәр Гиреевич, сезнеңчә ничек? Минем теләк белән генә була торган эшме бу? Гөлшәһидә ханым, хәтерлисезме? Бер көнне сезнең роза чәчәге төсле ачылып, балкып йөрүегезне күргәч, больница коридорында мин сезгә нәрсә әйткән идем? Кызармагыз. Мансур Закирович артына яшеренмәгез. Ул чакта тонган булдыгыз. Хәзер тон алмыйсыз инде. Икегезнең дә бәхете өчен. Ул Ижевский суын эчеп җибәрде, утырды һәм шунда ук тагын аякка басты. Ижевскийдан инфаркт булмый торгандыр ич, иптәш врачлар, дип сорады. Барысы да шаркылдап көлеп җибәрделәр. Тамада оста ораторлар һәм сөйли белмәүчеләр турында бер мәзәк хикәя кылып, минем бурыч шушы һәр ике төр кешеләрне мәҗлес күрке итү дип Бадыян бакчасына сүз бирде. Күрәсең, бу сәер исем мәҗлес халкына яхшы таныш иде. Дәррәү кул чаба башладылар. Берәүләр авызларында кош сайратып дан ала, диде Чалдаев аякка басып. Икенче берәүләр сука-сукалауны артыграк күрә. Бала чакта миннән чыбык белән кыйный-кыйный сука-сукалатканнар. Сөйләргә өйрәнергә вакытта калмаган. Алай булгач утырыгыз, өйрәнгәч сөйләрсез. Рәхмәт, хөрмәтле тамада. Кечтеки тостым шул, яшьләр хөрмәтенә ачы булса да эчәм шул күгәрчен сөтен. Кунаклар шаугыр килеп алдылар. Пычак, чәнечке тавышлары ишетелде, бер-берсен кыстау китте. Иптәш тамада, гаделлек юк сездә, дип кычкырды кара тут йөзле бер чая врач. Бу мәҗлестә хатын-кыз заты бармы? Булса нигә күрмисез сез аларны? Гел ирләрдән генә сөйләтәсез. Гөлсем ханым, күңелемдәген алып әйттегез бит. Тамада кулын күкрәгенә куйды. Сүз җәмәгать Гөлсем ханымга бирелә. Үзегез беләсез, аның үз туенда әйтелми калган бер бик матур тосты бар. Игътибар белән тыңлагыз. Булай булгач, әйтмимлә, диде Гөлсем иркә кызлардай боргаланып. Туйда тостның кайнары яхшы. Горька! Бүтәннәр дә горька, горька дип кычкыра һәм кул чаба башладылар. Гөлшәһидә белән Мансурны үбештерделәр. Я, әйтегез, диде тамада. Мин хаталык кылдыммы? Гөлсем ханымны туенда үбештерергә онытканнар. Шуңа күрә хәзер ул туй сайын горька кычкыра. Шау-шу арасында ул бездән үзенә дә горька кычкырттырмакчы түгелме? Дип эләктереп алды Николай Максимович. Хәзер үпкәндә калтыранып тормагач, үптердең ни дә, үптермәдең ни? Дип көлде Гөлсем дигәне. Шулайда карап торам да, дип пышылдады Бибисара апа ишек артында Фатихәттәгә. Гөлшәһидә без кебек асыл сөякләре юк араларында. Табынның үз эше. Тост күтәрәләр, сөйлиләр, көләләр, тагын тост күтәрәләр. Самуил Абрамович бик матур тост әйтте. Алексей Лукич аннан да уздырды. Маһирә ханым, Вера Павловна сөйләделәр. Бер вакытны урындыклар дөберди башлады. Кунаклар әзрәк хәл алырга кузгалдылар. Кайсыдыр шунда ук рояль янына утырды, уйнап җибәрде. Гөлсем җырга да булган хатын икән. Бик матур тавыш белән арчаны башлап җибәрде. Аннары күмәкләшеп русча җырлап алдылар. Юматша гаҗәп киң сулыш белән башкорт җырларын сузды. Картлар Әбүзәр абзый бүлмәсенә җыелдылар. Тәмәке тартучылар коридорга чыкты. Яшәрәк хатын-кызлар һәм ирләр парлашып биергә керештеләр. Чалдаев бии дә, җырлый да белми иде. Берәрсе биергә яки җырларга чакыра күрмәсен дип тиз генә картлар янына сугылды. Биредә медицина өлкәсендәге соңгы яңалыклар турында сөйләшәләр иде. Кемдер Фазылҗан Яңгураны телгә алды. Нигә ул бүген юк дип сорады. Кайсыдыр сораучының җиңеннән тартты. Чалдаев нәрсәдер исенә төшереп кесәсен капшады да, аннан бер конверт алып Әбүзәр абзыйның өстәл тартмасына салды. Соңыннан бер укырсыз, диде ул Әбүзәр абзыйга. Шул чакта Гөлсем кереп Чалдаевны кулыннан тартып, Бадыян бакчасын җырларга алып китте. Рояльдә Гөлсемнең ире отставкадагы полковник уйный иде. Чалдаевны алып килүләрен күргәч, «Хе-хе, Бадыян бакчасы!» дип баш кагып алды да, авыл көен уйнап җибәрде. Гөлсем шаяртып сузып җырлый башлады. Аңа Чалдаев та кушылды. Бадыян бакчалары түтәл-түтәл, арасындын былбыл кош үтәр.
Яшь үмерләр үтәр, китәр, бергә ултыруга ни җитәр. Бераздан рояль янына Зиннуров барып утырды. Ул башта үзенә игътибар җыйгандай бала Мишкинны уйнады да, кинәт ниндидер дәртле бер илһам белән Ак ярым көен уйнап җибәрде. Ак чәчәкләр. Унөченче бүлек. Кадерле профессор, диде Бану Солтанморатова мөлаем тавыш белән. Ул инде терелеп, үз киемнәрен киеп, каш керфекләрен буяп өлгергән иде. Мин сезгә бик зур рәхмәт әйтергә и отблагодарить итәргә тиешмен. Чәчәк кочаклаган Солтанморатова кара перчаткалы кулын сузды. Әбүзәр абзый ике кулын артына куеп басып тора иде. Солтанморатованың сүзләрен ишеткәч, аның кашлары җыерылды. Гафу итегез, диде ул кырыгына. Дәвалау минем бурычым иде. Әмма кул бирә алмыйм, чөнки хөрмәтем юк сезгә. Профессор кырт борылып коридор буйлап китеп барды. Хәтта Солтанморатованың «Какой ужас!» дип кычкырып җибәрүенә дә борылып карамады. Туйлар шаулап үткәннән соң Таһировларның семья тормышы да әкренләп үзенең табигый эшчән хәленә кайта башлады. Әбүзәр абзый туй ыгы-зыгысы арасында тукталып торган фәнни хезмәтләренә тотынды. Һәм ниндидер кирәкле бер материалын эзләгәндә, өстәл тартмасында кулына ачылмаган бер конверт эләкте. Нинди конверт икән дип бераз хәтерләп торды. Аннары бу конвертны туйда Чалдаев биреп калдырганлыгы исенә төште. Нәрсә бар икән дип конвертны ачып укый башлады. Хатның беренче юллары ук аны сагаерга мәҗбүр итте. Хөрмәтле Әбүзәр Гиреевич, бу хатны фәкать мин үлгәннән соң гына сезгә тапшырырга тиешләр. Әгәр мин исән чакта китереп бирсәләр, хатны тапшыручыны намуссыз дип исәпләгез. Нәрсә бу? Нинди сәер хат? Дип хәүфләнде Әбүзәр абзый. Ул һәр төрле детективны яратмый иде. Бүген Солтанморатова белән булган хәлдән соң мондый язу аны бигрәк тә сагайтты. Ул тиз генә хатның ахырына күз салды. Сезгә мәгълүм бер кеше дип кул куйган. Мин сезнең белән бу дөньяда алыш бирешеп беткән бер кеше буларак сөйләшәм, дип укый башлады профессор. Миңа хәзер берни дә кирәкми инде. Барысы да үтә дә китә, фәкать хакыйкать кенә кала диләр бит. Менә шул кешеләргә кала торган хакыйкать өчен генә борчылам мин. Мин сезгә үз исемемне әйтмим. Сез мине исем-фамилиям белән хәтерләмисез дә, ә чалымым белән хәтерләргә тиеш кебек. Минем маңгаемда кызган тимер кыршаудан калган кызыл эз, яки кай берәүләр әйткәнчә, кызыл чалма бар иде. Беләм, сезгә аның тарихы кызык түгел, шулай да әйтим инде. Мин органнарга Дзержинский заманында килгән кеше. Дошман бандалары кулына эләккәч, алар минем башымны утта кыздырган тимер кыршау белән сытарга булдылар. Минем күз алдымда шул тимер кыршауны мичкә тыктылар. Үземнән күрүк бастырып, утны өрдерделәр. Мин әле дә ул кызыл кыршауны тотып, алдыма килгән палачны күрәм. Мине боргалана алмаслык итеп бәйләп куйганнар иде. Тимернең башымны куырып алганы хәтердә әле. Аннары берни белмим. Шулай да башымны сытмаганнар. Күрәсең, кемнәрдер комачаулаган. Соңгы 25 ел эчендә мин сезне күрмәдем, бик еракта идем. Шулай да ара-тирә газеталардан сезнең турыда укыштыргаладым. Ачык итеп әйтим, мин юри сезнең больницага кердем. Хакыйкатьне мин бары тик шундый юл белән генә ача ала идем. Һәр хәлдә мин шулай уйладым. Сез врач, психолог, сез минем хәлемне аңларга тиеш. Ләкин хикмәт анда түгел. Сез сүз нинди хакыйкать түрендә бара дип сорарга ашыгасыз. Аз гына сабыр итегез, хәзер әйтәм. Зур да, кечкенә дә ул хакыйкать. Ничек карыйсың?
Миңа сезнең кем икәнлегегезне ахыргача ачарга кирәк иде. Анкеталардан карап түгел, күңелегезгә кереп. Хәзер озынга сузмыйча әйтә алам, сезгә карата мин ялгышмаганмын. Сез чын совет кешесе, чын совет врачы. Сез миңа кеше итеп карадыгыз. Кешелеген югалтмаган кеше генә кешегә кеше итеп карый ала. Бу фәнне мин кирәгеннән артык яхшы беләм, Әбүзәр Гиреевич. Шуны әйтим. Сезнең больницага кергәндә, мин икенче бер кешегә икенче бер хат тапшырып калдырган идем. Мин үлсәм, үлемемнең сәбәбен ныклап тикшерегез дип язган идем. Әгәр табигый үлемнән үлгән булсам, эш шуның белән бетә. Әгәр инде андый-мондый хәл сизелсә, менә шушы кешене гаепләгез дип сезнең фамилияны атаган идем. Хәзер мин бу шикләнүем өчен сездән гафу үтенәм. Больницадан чыккач, ул хатны утка ташладым. Хәтерли торгансыздыр. Ул елларда без сезнең белән 2 тапкыр очраштык. Хәзер ул елларны яңадан искә төшерүе дә бик кыен. Ләкин ни хәл итәсең? Тарихка күз йомып булмый. Артыннан сөйрәлмәсен өчен һәркем кара күләгәсен бәйләп куяр иде дә. Бу аның кулыннан килми. Сезнең өстән ул чакта кайберәүләр әләкләп яздылар. Ләкин мин үзем ни өчендер сездән шикләнмәдем. Сезне һаман намуслы кешегә санап килдем. Хәзер ул еллардагы барлык чекистларны да бер калыпка үлчәүчеләр күп. Сез әлбәттә алай бер катлы уйламассыз дип беләм. Зур галим булуыгызга да күз йоммадым, билгеле. Кыскасы, мин кулымнан килгәнчә сезнең язмышны җиңеләйтергә тырыштым. Сезнең генә дисәм, бик үк дөрес тә булмас. Сез йөзләгән кешеләрнең берсе генә идегез. Бу эшнең соңыннан үземә ни кадәр кыйбатка төшкәнен язмыйм. Мин үзем тикшерүче алдына килеп бастым. Һәм миңа ташланган гаеп тә башкаларныкы белән чагыштырганда күп мәртәбә катрак булды. Ни икәнен аңлыйсыздыр. Әгәр шуңа да карамастан ул елларда мин исән калганмын икән, моның фаҗигале тарихы бар. Бу хатта ул турыда сөйләүнең кирәге булмаганга язмыйм. Фазылҗан Яңгура да мине танды дип уйлыйм. Аны да сынарга кирәк иде миңа. Теге елларда ул да минем кулдан үтте. Шуннан соң ниләр булганын язып тормыйм. Бер заман мин үзем көн яктысы төшми торган, төн белән көнне аерып булмый торган бер кешелек камерага ябылдым. Анда хәтсез еллар утырдым. Минем бүгенге һәм иртәгәге көнем юк иде. Бары тик үткәнем генә бар иде. Һәм мин үткән гомрем, узганда эшләгән эшләремнең йомгагын кабат-кабат сүтү белән генә яшәдем. Менә шул елларда сезнең турыда, Яңгура турында һәм язмыш очраштырган бүтән бик күпләр турында уйландым. Әгәр кайчан булса иреккә чыга алсам, барыгызның да язмышларын белергә ант иттем. Кемнән булса үч алыр өчен түгел, бәлки үземнең кайда хаклы, кайда ялгышуымны белер өчен. Сәер теләкләр, сәер шартларда гына туа. Сез мине аңларсыз дип ышанам, Әбүзәр Гиреевич. Соңыннан Яңгураның медицина өлкәсендә үскәннән үсә баруын белгәч, мин бик куандым. Ләкин мин сүзгә генә ышана торганнардан түгел. Сезнең больницадан терелеп, тазарып чыкканнан соң 2 тапкыр санаторийга барып кайттым. Хәлем тагын да яхшыра төште. Инде тәмам аякка басам дип йөргәндә генә, быел кыш башында яңадан егылдым. Мәскәүдә чагым иде. Зур белгечләргә күрендем. Алар турысын әйтмәсәләр дә, теге ташка үлчимчир икәнен төшендем. Операция кирәген үземә дә әйттеләр. Урын да тәкъдим иттеләр. Шуннан соң мин яңа сәер адым ясадым. Казанга кайттым да Яңгура клиникасына кердем. Миңа операция ясавын сорадым. Ул баш тартты. Һәм футбол тубын тибеп очырган шикелле, минуты сәгате белән мине икенче больницага олактырды. Сөйләшергә теләгем барлыгын кабат әйттердем. Ул авыр диделәр. Миңа калса, эш башкада иде. Сезгә әйтергә теләгәннәрем нибары менә шул, Әбүзәр Гиреевич. Вакытыгызны алуым өчен гафу итегез. Сезгә мәгълүм бер кеше. Әбүзәр абзый башын 2 кулы белән кысып, бик озак уйланды. Нинди язмыш. Аның күз алдыннан киң маңгайы кып-кызыл җөйле, үткен карашлы,
Шал чәчле ябык кеше китмәде. Шулай ук ул үлгәнмени инде? Каберстаннан сөйләште микәнни ул минем белән? Үтә кызгану һәм әрнеп үкенү хисе Әбүзәр абзыйның йөрәген көйдерде. Әйе, ул да аның турында шәп уйламады. Ә нинди кеше булып чыкты? Әбүзәр абзый бик озак хәл җыя алмыйча утырды. Аның иңнәрен әйтерсең таш баскан иде. Ул көч-хәл белән генә урыныннан торып, чайкала-чайкала атлап, телефон янына барды да Чалдаевка шалтыратты. Бу кеше операциядән соң 20 көнләп торгач үлгән икән. Бары тик шуннан соң гына Чалдаев аның соңгы васыятын үтәп, хатны Әбүзәр абзыйга тапшырган. Хатта ниләр язылуын ул белми. Икенче көнне профессор такси чакыртты да Яңгура клиникасына китте. Анда бераз көтәргә туры килде. Фазылҗан авырулар янында иде. Бу файдага гына булды. Ачу йоту, тау йоту диләр. Әбүзәр абзый азрак суынды. Килеп керүе белән үк Яңгураны күргән булса, ачу катыш әллә нәрсәләр әйтеп ташлаган булыр иде. Яңгура аны ачык йөз белән каршы алып, култыклап үз кабинетына чакырды. Менә алар ак халатлы ике профессор диванда утыралар. Яңгура нәрсәдер сизенә ахрысы. Ясалма рәвештә шат булырга тырыша. Туйлар ахрысы бик мәшәкатьле булды, Әбүзәр Гиреевич. Бик йончыгансыз шикелле. Кешене Фазылҗан мәшәкать кенә йончытмый. Башкасы тамырга чаба, диде Әбүзәр абзый әкрен генә. Сез миңа менә нәрсә әйтегез әле, Фазылҗан. Һәм ул шал кеше турында сөйләп китте. Нәрсә әйтим икән? Диде Яңгура астан гына карап. Моннан берничә ай элек ул кешене безнең больницага салганнар иде. Диагнозы буенча мин аны белгечләргә, урологларга озаттырдым. Ул операция ясауны сездән үтенгән булган. Миннән ни үтенмәсләр? Барысында тыңлый китсәң, бу очракта сез тыңларга тиеш идегез, Фазылҗан. Әбүзәр абзый кызмаска, сабыр сөйләшергә тырышса да, Яңгура аның күңелендәге нәфрәтне сизде. Сизде һәм бер юлы кызып китеп, үзенең чын мөнәсәбәтен ачып салды. Культ калдыгының артында казыну гына җитмәгән, диде ул иреннәрен кыйшайтып. Рәхмәт. Врач булай сөйли алмый, диде Әбүзәр абзый һаман да шул ук тыныч тавыш белән. Таһировның бу тигез тавышын ишетү Яңгурага аеруча читен иде. Карагыз әле, Әбүзәр Гиреевич, диде ул сүз таба алмыйча. Нигә сез шул үләтне яклыйсыз? Нигә олы башыгызны кечерәйтәсез? Мин ишеттем әле, сез үзегез дә аны кочып үпмәгәнсез. Ә үзегез яратмаган кайберәүләргә хәтта кул да бирмәгәнсез. Дөрес, шундый хәлдә булды. Ләкин мин аларны терелтер өчен кулымнан килгәнен эшләдем. Ә сез нәкъ менә шушы нәрсәне эшләмәгәнсез. Яңгура сабырсызланып, ишекле түрле йөренә башлады. Ул үлгән, диде Әбүзәр абзый. Бик дөрес эшләгән. Элегрәк тынчыкса, тагын да яхшырак итәсе булган. Дөньяны сасытмасыннар. Никадәр халыкның башын ашадылар. Әбүзәр абзый аңа шелтә белән карап торды да конверт сузды. Укыгыз. Яңгура хат өстеннән күзләрен тиз-тиз йөртте дә, агарынып, хатны өстәлгә ташлады. Сез шуның ихлас язуына ышанасызмы? Әйе, Фазылҗан, ышанам. Бу хатның һәр сүзе йөрәк каны белән язылган дип уйлыйм. Сез бу хатны нишләтмәкче буласыз? Җәмәгатьчелеккә җиткерергә уйлыйсызмы? Нигә кирәк ул аларга? Диде Әбүзәр абзый. Минемчә, бу сезгә карый. Нәтиҗәсендә сез ясарга тиеш. Чистарыгыз, Фазылҗан. Җаныгызга мунча кирәк сезнең, Фазылҗан. Әбүзәр абзый китеп барды. Ә Яңгура әле бик озак ыңгырашып утырды. Аннары йөзе белән өстәлгә капланып, яңадан ике кулы белән башын кысты. Сез дә җан сорыйсызмы? Сез дә миңа үз-үземә суд ясарга кушасызмы? Кич белән Яңгура кабинетында утыра иде. Ишек шакып, больница халатына төренгән олы яшьтәге бер авыру керде. «Ни кирәк?» – дип сорады Яңгура каш җыерып. «Бер ни кирәкми, Фазылҗан Җангирович», – диде авыру. Һәм рөхсәт тә сорамыйча урындык кырыена килеп утырды.
Баядан бирле бер үзегез утырасыз. Күреп, рәхмәтемне әйтим дидем. Сезнең кушуыгыз буенча иртәгә мине больницадан чыгаралар. Больница беркемнең дә мәңгелек йорты түгел. Амбулатория юлы белән дәваланырсыз. Урын җитми, диде Яңгура. Аңлыйм. Шулай кирәктер. Урын бушатырга булгач, нигә чыкмаска? Яңгура бу кешене яхшы белә иде. Шуңа күрә аның болай бер катлыланып юаш кына сөйләшүенә ышанмады. Мин ашыгыч эш белән утырам, диде ул алдындагы кәгазьләргә кулы белән күрсәтеп. Барыгыз, ял итегез. Хәзер чыгам, Фазылҗан Җангирович. Сезгә бер генә соравым бар иде. Мине квартирама килеп дәвалаган чакларыгыз исегездә микән? Мине дә, хатынны да, балаларымны да көненә 3-4 тапкыр чабып килә торган идегез. Иң ачы ирония белән әйтелгән бу сүзләр Яңгураны утка ташлаган күк иттеләр. Ләкин ул үзен нык тотып, мин үземнең врачлык вазифамны үтәдем, диде. Гафу итегез, минем этемә баш ию, ул да сезнең врачлык вазифагызга керә идеме? Яңгура урыныннан сикереп торды. Сез мине хезмәт урынымда мыскыллыйсыз. Моның өчен бер ни булмый. Тик кызмагыз гына, диде авыру әкрен генә. Ул чакта мин зур начальник идем. Сезгә файдам тиярдәй бер кеше идем. Сез моннан оста файдаландыгыз, Фазылҗан Җангирович. Хәзер мин бер кемдә түгел, һәм сез мине сәламәтлегем ныгып җитмәүгә карамастан больницадан куасыз. Авыру урыныннан торды. Рәхмәт, сез авыруларны түгел, чиннарны дәвалаучы икән. Һәм авыру ишекне әкрен генә ябып чыгып китте. Яңгура эт шикелле уларга җитешеп өстәл янында басып торды. Тәрәзә ачык иде. Бакчада кемнәрнеңдер сөйләшкән, көлешкән тавышлары ишетелә. Көннәрнең озын чагы. Инде кичке 10 тулып, 11-нче киткән, ә тышта әле эңгер-меңгер сүнмәгән. Тик агач яфраклары гына якты күк фонында кап-кара булып күренәләр. Ак чәчәкләр. Ундүртенче бүлек. Көннәрдән бер көнне газеталар карап утырганда, Әбүзәр абзыйның күзенә кечкенә генә бер информация чалынды. Анда зур галим, атаклы хирург Фазылҗан Яңгураның патриотлык күрсәтеп Казандагы яхшы квартирасын калдырып, ерак Себергә даими эшкә киткәнлеге әйтелгән иде. Профессор берничә минут күзләренә ышанмыйчарак торды. Йөзенә кан йөгерде. Аннары газетаны атып бәрде. Хәшәп. Эшкә барырга дип парадныйдан чыкканда, ул кулына сөт бидоны тотып базардан кайтып килүче Тютеевны очратты. «Исәнме, Шагали?» – диде. «Шагалинең шаһлыгы бетте инде», – дип елмайды Тютеев. «Мин хәзер Әбүзәр Гиреевич, тыйба». Пенсионерларны русча тыйба дип йөртүләрен Әбүзәр абзыйның ишеткәне бар иде. Гаҗәпләнеп, «Әллә сәламәтлегегез начарланып киттеме?» дип сорады. «Юк, сәламәтлегемнән зарланмыйм әле». Тютеев үз-үзеннән бик канәгать тавыш белән көлде. «Җәмгыять каршындагы векселемне үтәдем, тиененә кадәр җиткереп. Инде үзем өчен генә бер 20-30 ел яшисем килә. Хакым бар». «Тиененә кадәр җиткереп?» дип кайтарып сорады Әбүзәр абзый. «Бу ничек инде, Шагали? Исән чакта моны түләп бетереп була микәнни?» «Була», диде Тютеев тантана белән. «Бер көн артык, бер көн ким итмичә түләп була. Яхшы кредитор кебек. Яшем тулды, вәссәлам.
Хәзер коммунизмны карчыкка бидон белән сөт ташып каршы алырга исәп. Җәйгә Идел буена бакчага рәхим итегез. Җиләк ашатырмын. Тютеев китеп баргач, Әбүзәр абзый чын күңеленнән нәфрәтләнеп, вексель, кредитор, гомер буе нәрсә белән сату иткән хәшәп, ни кадәр рухи фәкыйрьлек, диде һәм ашыгыбрак атлый башлады. Юк, актык сулышын килеп җитмичә, янып егылып төшмичә, кешеләр алдындагы бурычны түләп бетерергә мөмкин түгел. Мөмкин түгел, дип уйлады карт профессор. Аңа калса, ул тагын 70 ел армый-талмый эшләр иде кебек. Әмма быел, ел башыннан ук аның саулыгы нәкъ көзге көн кебек төрлечә үзгәреп тора. Әле хәле яхшыра да ул больницага, деканатка, лекцияләргә, гыйльми утырышларга чаба. Әле хәле начарланып китә дә урынга ята һәм атналар буе бер кая да чыга алмый. Өй халкы аны кадерләп кенә, саклап кына тотарга тырышалар. Инде санаторийга путевкада булдырганнар иде. Абруйлы консилиум аңа хәзергә өйдән кузгалмау хәерлерәк булыр дигән фикергә килде. Хәер, путевка әллә ни кызганыч түгел, аның яңасын булдырып була. Әбүзәр абзыйны зуррак мәсьәлә борчыды. Озынга сузмыйча, шушы араларда кафедра җитәкчелеген икенче бер кеше кулына тапшырырга кирәк дип уйлады. Элегрәк мондый уй аның башына килсә, ул үз-үзен тиргәп, бу хезмәттән качу кебек түбән бер эш дип әйтер иде. Картая башлагач та әле ул моңа бөтен җаны тәне белән каршы торды. Ә менә быел котылгысыз хәл белән исәпләшмичә мөмкин түгеллеген ачык төшенде. Булдыра алмый башлаганнан соң да урынга ябышып яту, бу гади генә әйтеп әйткәндә, печән өстендәге эт хәленә калу. Үзе дә ашамый, кешегә дә бирми. Юк, вакытында китә белү, бу шулай ук егетлек. Егет булып яшәгән кеше, егет булып китә дә белергә тиеш. Һәм Әбүзәр абзый картлыгы һәм сәламәтлеге начарлану сәбәпле кафедрага һәм сотрудникларның гыйльми тикшеренүләренә җитәкчелек итү, укыту һәм оештыру эшләрен алып бару үзенә кыенлашуын әйтеп, үзен бу эштән азат итүләрен сорап хат язды. Кафедрага җитәкчелек итүне иң сәләтле шәкертләреннән берсе булган профессор Фаизовка тапшыруларын үтенде. Институтның гыйльми советы аның үтенечен урынлы табып, Таһировны почетлы член һәм гыйльми консультант итеп калдырып, кафедра җитәкчелегеннән азат итте. Бу көнне институтта бик зур тантана булды. Профессорга нинди генә хөрмәт күрсәтмәделәр, нинди генә рәхмәтләр әйтмәделәр. Әмма ул буйыгып утырды, ә өйгә кайткач түзмәде. Елап җибәрде. Холкында аның әллә ни үзгәреш сизелмәде. Гүя авыруын ул чүпкә дә санамый иде. Тик кай чакта гына картайдым. Быел нигәдер аеруча картайдым, дип зарланып ала иде. Әмма күңеле аның нидер сизенә иде ахрысы. Ул я бик озак сөйләшмичә түшәмгә карап ята, я бер туктаусыз сөйли, үткәннәрен еш искә төшерә, я гомер юлына йомгаклар ясарга керешә иде. Галина Петровнаны, Аксюша түтине бик еш телгә алды. Алардан хатлар килеп тора, икесе дә сәламәтләр. Бүген дә ул бер үзе бик озак уйланып ятты. Яшьләр эштә, Гөлчәчәкне балалар бакчасы белән урманга озаттылар. Фатихәттәй үзенең бетмәс-төкәнмәс өй эшләре артыннан йөри. Әллә базарга, әллә кибеткә чыгып киткән. Бары тик Әбүзәр абзыйның гомерлек юлдашы Мәдинә ханым гына һәр вакыттагыча аның белән бергә. Бүген аның да башы авырта, олы якта диванга яткан. Туганый, дип дәште аңа Әбүзәр абзый әкрен генә. Син йокламыйсыңмы? Юк, туганый. Йомышың бармы әллә? Мәдинә ханым әйберләргә бәрелмәс өчен бер кулын алга сузып, сак кына адымнар белән Әбүзәр абзый янына килде һәм кармалап урындыкка утырды. Туганый, синең яшь чакларың исеңә төшәме? Дип сорады Әбүзәр абзый. Әгәр хәзер безгә 25ләр булса, кая барыр идек? Дим буена, шулаймы? Шишмәгә. Алар шулай ерак үткәннәрен искә төшерә-төшерә, байтак вакыт сөйләшеп утырдылар. Аларга бер нәрсә дә комачауламады. Өй эче тын, тик кайдадыр күршеләрдә пианино уйныйлар. Бала уйный ахрысы. Гел бер гамманы кабатлый. Калын стена аркылы музыка тынык кына ишетелгәнгә, аз гына да борчымый.
Тышта кояшлы көн, камыш пәрдәләр төшерелгәнгә, өй эче ярым караңгы. Тик берничә урында гына пәрдә ярыгыннан бүлмә эченә алтын сызыклар сузылган. Фатихәттәй кайтты. Мәдинә апа аның янына чыкты. Әбүзәр абзый тагын бер үзе уйланып калды. Ятып арыгач, торып, әзрәк йөренде дә сәгатькә күз төшерде. 3 кенә икән әле, яшьләр тагын 2 сәгатьсез кайтмас. Хәзер Әбүзәр абзый аларның эштән кайтуларын баладай нәүмизләнеп көтә иде. Яшьләр белән бергә бу тын өйгә зур тормыш сулышы килеп керә. Ә ансыз Әбүзәр абзыйга бик читен. Ул болай тик ятарга күнекмәгән. Гөлшәһидә белән Мансур бергә кайттылар. Кайтулары белән үк туп-туры Әбүзәр абзый янына кереп хәлен сораштылар, яңалыкларны сөйләделәр. Гөлшәһидә алып кайткан яңалыкларның иң зурысы һәм Әбүзәр абзый өчен иң шатлыклысы больница бинасының уң канатына нигез сала башлау хәбәре булды. Ә мин монда байгыш ялкау кебек аунап ятам, диде ул. Димәк башладылар? Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә. Хәлем бераз яхшыру белән үк барып карыйм. Карлар яуганчы стеналарын өйеп бетерсәләр, эчке эшләрне кыш көне дә алып барып була. Рәхмәт, Гөлшәһидә. Рәхмәт. Тырыштыгыз. Барыбыз бергә инде, әткәй, диде Гөлшәһидә керфекләрен аска төшереп. Сез хәзер Алексей Лукичны күрсәйдегез. 20 елга яшәргән диярсез. Шундый дәрт белән эшли. Зур эш кешене яшәртә, Гөлшәһидә. Зур эш. Карагыз аны, диде профессор бармагы белән Мансурга һәм Гөлшәһидәгә күрсәтеп. Гомерегезне вак эшләргә әрәм итмәгез. Аннан да үкенечлерәк нәрсә дөньяда юк. Сәләхнең ачы язмышын һич онытмагыз. Намус суды алдыннан Саматов шәһәрдән юкка чыкты. Кая киткән, кая барып абынган берәү дә белми. Хәер, аны эзләүче дә булмады, чөнки ул кешеләргә кирәк түгел иде. Тик кирәкле кәгазьләр юнәтүдә аңа Фазылҗан яңгура булышкан дип сөйләүчеләр генә булды. Әткәй, мин сезгә чәчәкләр алып кайттым, дип Гөлшәһидә өстәлдәге буш вазаны күтәреп кухняга чыкты. Бераздан ул салкын суга утыртылган һәм өсләренә дә су бөркелгән чәчәкләр күтәреп кире әйләнеп керде. Бөтен бүлмә бер юлы хуш ис белән тулды. Кайдан һәр вакыт шундый матур чәчәкләр алып кайтасыз? Дип сорады Әбүзәр абзый. Һәм чәчәкләрне ләззәтләнеп иснәргә кереште. Минем бер таныш бакчачым бар, Мортаза бабай, диде Гөлшәһидә, кайнатасына шундый сөенеч ясаудан куанып. Хәтерләмисез микән? Бездә бер ятып та чыккан иде. Тапыртай Мортазанымы? Хәтерлим, бик хәтерлим. Шулмыни әле ул алтын куллы бакчачы? Әбүзәр абзый күзлеген киде дә, өстәл тирәли йөреп, чәчәкләрнең һәрберсен аерым-аерым карый башлады. Мондый матур чәчәкләр сирәк була. Карагызчы, ни кадәр камиллек. Мортаза бабай үзе үстергән сортлар ахрысы. Ай-һай. Әбүзәр абзый сынын турайтты. Бер кулы белән өстәл читенә җиңелчә таянды. Икенчесенең имән бармагы белән кемнәргәдер кисәтеп әйткәндәй, халык художник ул. Бөек художник, диде. Ул табигать биргән матурлыкка гына канәгать түгел. Ул хәтта табигатьнең иң назлы иркәсе, иң нәфис сәнгате чәчәкләрне дә яхшырта. Матуррак, чибәррәк, сөйкемлерәк итә. Халык ул бөек шагыйрьләрен дә, художникларын да һәм меңләгән Лотфый, Шәйхук Мортазаларын да тудыра. Без барыбыз да халыктан чыккан һәм актык сулышыбызга кадәр халыкка хезмәт итәргә тиешбез. Әбүзәр абзый китап шкафлары янына барды. Башын кыйшайта төшеп, аларга янә бер сокланып карады. Тамырлары беленеп торган кулы белән шома такталарны сыйпады. Үзенә хас елмаюы белән елмаеп башын кагып алды. Аннары бүлмә уртасында туктап, иреннәрен кысып йомып торды да, уң кулын югары күтәрде. Әйдә халыкка хезмәткә, хезмәт эшендә йөзмәккә, дип шигырь әйтте. Һәм бик мәгънәле итеп тагын авызын йомды. Бик үзенчәлекле итеп тагын башын кагып алды. Кем әйткән моны? Тукай,
диделәр Гөлшәһидә белән Мансур бер авыздан. Юк, халык интеллигенциясе әйткән моны, дип төзәтте Әбүзәр абзый. Тукай язган гына. Мин яшь чакта татарның булачак зыялылары бу шигырьне манифестлары итеп кабул иттеләр. Дөрес, мин үзем мәдрәсә шәкерте түгел идем. Мин студент идем. Мин Пушкинны да, Лермонтовны да, Некрасовны да, Белинский белән Добролюбовны да, Герцен белән Чернышевскийны да, Толстой, Чехов, Короленко, Горькийларны да белә идем. Минем иң яраткан шигырем Пушкин әсәре. Подымем стаканы, содвинем их разом. Да здравствуют музы, да здравствует разум. Ты, солнце святое, гори! Как эта лампада бледнеет пред ясным восходом зари. Так ложная мудрость мерцает и тлеет пред солнцем бессмертным ума. Да здравствует солнце, да скроется тьма. Әбүзәр абзый имән бармагын югары күтәреп тынып торды. Аннары дәвам итте. Рус культурасы белән якын таныш булганга, аның алдынгы идеяләре белән яшәгәнгә, мин Тукай шигыренең мәгънәсен дә кайбер шәкертләрдән тирәнрәк аңлый идем. Халыкка хезмәт итү минем иң татлы хыялым иде. Университетны тәмамлагач, терапия корифее профессор Алексей Николаевич Казимбек үзе миңа ординатурада калырга тәкъдим итте. Бөек Казимбек! Ә мин авылга җибәрүләрен үтендем. Шишмәгә. Башкорт далаларында адашкан Шишмәгә. Минем күбрәк вакытым юлда, авылларда үтте. Бер аттан төшәргә өлгермисәң, икенчесе көтеп тора. Син 30-40 чакрым юл үтеп кайткан, арыган, тузанга баткан, тамагың аш. Ләкин икенче бер якта шундый ук ераклыкта сине яңа авыру көтә. Син яңадан атка утырасың. Пашол. Атларның тояк асларыннан ут кына чәчри. Дугада җиз кыңгырау гына чыңлый. Әткәй, тройкада йөргән өчен Станкевич сезгә ни әйтте? Дип сорады Гөлшәһидә елмаеп. Барщук булмагыз. Игенчеләр барщукларны яратмый диде. Ә сез моны каян беләсез? Беләм инде, әткәй. Сезнең Вәлиулла исемле яраткан күчерегез булганын да беләм. Сез Шишмәдән киткән чагында ул сезне елап узатып калган. Елады шул, дип көрсенде профессор. Әллә кадерләмәдекме? Хәтерегезне калдырдыкмы әллә? Нигә безне ташлап китәсез, диде. Профессор башын иде. Мөгаен шушы күренешләр кабат аның күз алдыннан бөтен тиңдәшсез матурлыклары һәм сагышлары белән кабатланып үткәндер. Беләсезме, дусларым, диде ул бераздан. Минем күңелемдә күптән йөри торган бер хыялым бар. Университет бусагасыннан башлап узылган юлларым буйлап бер әйләнеп кайтасым килә. Дим буйларын, Шишмәне, паратларда йөргән авылларны күрәсем килә. Быел булмады инде. Киләсе елга бергәләп барсак, анда бит хәзер гаҗәп үзгәрешләр булгандыр. Ул шкафтан хәтфә янчык алып килде дә, шул янчыгын кулында әйләндерә-әйләндерә сүзен дәвам итте. Моннан ярты гасыр чамасы элек, мин әле Шишмәдә эшләгәндә бер хатынның баласын үлемнән коткарып калган идем. Ул бик фәкыйрь хатын иде. Өстенә кигән күлмәге гел ямау гына иде. Мин аның йөзен күрмәдем. Ул татар гадәте буенча миннән йөз яшереп сөйләште. Мин аның кара күзләрен генә күрдем. Ул күзләр бүген дә хәтеремдә. 3 баласын имтымчылар кабергә озаткан. Төпчеге өчен шашар хәлгә җитеп борчылган имтымчыларның нәгъләт каргышларына, бәддугаларына карамыйча баласын күтәреп больницага килергә үзендә көч тапкан ананың кайгы һәм курку белән тулы күзләре иде. Төпсез чыңгыл иде ул күзләр. Дәһшәт тә, өмет кенә. Әбүзәр абзый авызын йомды һәм үзенең гадәттәге ымлыгыннан соң дәвам итте. Ул бишара хатынның ире бар идеме, юк идеме белмим, бер дә күрмәдем. Сәламәтләнгән баласын больницадан алып киткәндә, ул миңа бик зур рәхмәтләр укыды. Теләмәгән теләге калмады. Бүләк бирә алмавы өчен әрнеде. Бер атнадан соң бу хатын тагын больницага килде.
ишек төбендә йөзен яулык чите белән каплап басып тора. Мин аңардан: «Балагыз тагын авырый башладымы әллә?» дип сорадым. Баласы авырмый икән. Йөгереп уйнап йөри. Ләкин хатынның үзенең күңеле тыныч түгел. Нәзер әйткән булган. Вәгъдәсен үтәмәгәч, нәзере җир белән күк арасында асылынып тора торгандыр дип курка икән мескен. Шуннан бу миңа барлы-юклы әйберләрен сатып җыйган бакырларын сузды. Мин алмагач, ул бик курыкты, ап-пак агарынды. Аз булганга алмый дип уйлады ахрысы. Мин аңа авыруларны түләүсез дәвалыйм. Миңа бер тиендә акча кирәкми дип әйттем. Ул моңа ышанмады. Түләүсез берни дә эшләмиләр диде. Китап муллага да садака бирергә куша. Сез мине фәкыйрлегем өчен кызгансагыз да, Тәңре кызганмас. Әйткәнеңне эшләмәдең дияр. Мин гөнаһлы бәндә булып калырмын. Мин, әгәр аңардан бер нәрсә дә алмасам, ул миңа рәнҗер, вөҗданы тынычланмас дип уйладым. Алайса, Мәдинәгә Дим буеннан ак лалә чәчәкләре җыеп китерегез дидем. Ул моңа бик гаҗәпләнеп, чәчәк бүләккә саналамысың дип сорады. Ул миңа ышанмады. Сез мине алдыйсыз диде. Шуннан мин шүрлектән бер яшел тышлы китап алып, менә укыгыз. Китапта шулай язган дидем. Ул укый белмәвен әйтте. Шуннан мин үзем укыган булдым. Ул чакта татар китапны изге күрә, китап сүзенә ышана иде. Баласына күчтәнәч алырга дип, үзем бер сум акча бирдем. Ул бичара ни әйтергә белмәде. Урамга чыккач та, безнең капка төбендә аптырап басып торды. Бер учына юмарлаган акчасына, бер безнең тәрәзәгә карый. Аннары урам буйлап әкрен генә китеп барды. Шуннан соң мин аны яңадан бер кайчанда күрмәдем. Тик өй хуҗасы гына кемдер таң белән безнең бусагабызга ак чәчәкләр салып китә дип әйтте. Без Мәдинә белән шул хатындыр дип уйладык. Әбүзәр абзый иреннәрен йомды. Дип кабатлады. Аннары дәвам иттерде. Бик күп еллар үткәч, врач этикасы турында сөйләгән лекцияләремнең берсендә мин шушы мисалны китердем. 60 еллык юбилеемны үткәргәндә студентлар миңа шушы ак чәчәкне бүләк иттеләр. Әбүзәр абзый янчыгын шишеп, аннан бик матур пыяла савыт чыгарды. Пыяла савыт эчендә фил сөягеннән эшләнгән гаҗәеп нәфис ак чәчәк иде. Карагыз, нинди матур, диде Әбүзәр абзый сокланып карап. Нәкъ чын чәчәк төсле. Тажында чык тамчысы да җемелдәп тора. Әйсе, ул савытның төймәсен борып алып иснәде. Дим тугайларының исе бар. Озаграк иснәсәң, башлар әйләнеп китә. Менә үзегез дә бер иснәп карагыз әле. Дөрес бит? Һәм ул төймәне яхшылап кире борып куйды. Бүген бу чәчәкне, дусларым, сезгә бирәм. Гомерегез буе ак килеш, пак килеш саклагыз аны. Хәшәп булмагыз. Векселләр белән эш итмәгез. Чиннарны дәваламагыз. Минем кебек картайгач, бу чәчәкне күңелегезгә якын кешегә бирерсез. Бөрек ул кеше врач була күрсен. Бәлки ул врач Гөлчәчәк булыр. Бәлки башка берәү. Әбүзәр абзый савытны Гөлшәһидәгә сузды. Хәзерге яшьләргә бу сәер инде. Романтика, сентиментальность диярләр. Мин яшьтән романтик идем. Гомеремне дә романтик булып үткәрдем. Чамалы гына булганда сентиментальность дә ярый ул минемчә. Чамасын белеп алганда йылан агуыннан да кыйммәтле дару ясала бит. Икенче көнне Әбүзәр абзый Гөлшәһидә эштән кайткач, бер генә көнгә булса да Гөлчәчәкне алып кайтмассыз микән? Нигәдер бик сагындым шул шаянымны, диде. Ял көнне Гөлчәчәкне өйгә алып кайткач, картның сөенече эченә сыймады. Шуннан соң атна 10 көн узгач, көндез эш вакытында
Маһирә ханым белән Гөлшәһидә Әбүзәр абзый янына килделәр. Алар икесе дә борчулы иде. Әткәй, без киңәшергә дип, диде Гөлшәһидә. Николай Максимовичны бик авыр хәлдә китереп салдылар. Тагын йөрәк. Кардиограммасын алып килдегезме? Менә, диде Маһирә ханым аңа лентаны сузып. Әбүзәр абзый лентаны яктыга куеп карады да уйга калды. Без консилиум җыярга кирәк дигән фикергә килдек, диде Маһирә ханым. Кайчан? Менә 1 сәгатьтән, шуңарчы сезнең белән дә киңәшик дидек. Әбүзәр абзый киенә башлады. Аны никадәр генә кузгалма дип үгетләсәләр дә, ул берәүне дә тыңламады. Врач авыру янында булырга тиеш. Аның үзе турында уйларга хакы юк мондый чакта, диде. Курыккан Гөлшәһидә Мәдинә ханымга инәлә башлады. Мәдинә апа иренең холкын яхшырак белә иде. Мондый вакытта аны беркем дә туктата алмый, кызым, диде. Тик карагыз, юлда машинаның тәрәзәсе япкан булсын, җил тимәсен. Машинада барган чакта Әбүзәр абзый, карасана, бүген көне нинди әйбәт икән. Сез мине өйдә бикләп тотмакчы буласыз, дип җиңелчә шелтәләп тә алды. Больница капкасын ачып куйганнар иде. Машина асфальт юлга борылды. Әбүзәр абзый машина тәрәзәсеннән яшел тау сыман күпереп торган карт агачларның куе ябалдашларына карап алды. Аннары карашын бакча күләгәсендә утырышкан авыруларга уң канаттагы төзелешкә күчерде. Машина баскыч төбендә үк туктады. Әбүзәр абзый ярыйсы гына җиңел атлап больницага кереп китте. Инде байтак вакыт күрмәгән санитаркалар, сестралар, врачлар белән җылы гына исәнләшә, каршы очраган Диләфрүзне аркасыннан сөеп өскә күтәрелде. Профессор кабинетында күренекле терапевтлар, профессор Фаизов, профессор Николаев һәм башкалар җыелганнар иде. Әбүзәр абзыйны да алар дәвалы иде. Шуңа күрә аның монда килеп керүенә гаҗәпләнеп кисәтә башлаганнар иде. Ул авыру янына рәхим итегез, диде. Үзе иң алдан халат чабуларын җилфердәтеп атлады. Гөлшәһидә аны култыклап алып, әткәй, зинһар, ашыкмагыз, дип пышылдады. Николай Максимович керфекләрен хәлсез генә күтәреп, керүчеләргә бер карап алды да, тагын күзен йомды. Хәле авыр иде аның. Сез мине ишетәсезме, Николай Максимович? Мин монда, кадерлем. Бирешмәгез, диде Әбүзәр абзый аңа таба иелеп. Профессорлар латынча үзара сөйләшеп фикер алыштылар. Авыруның йөрәген тыңладылар. Аннары тагын берничә минутка кабинетка керделәр. Авыруның 1 тәүлек гомере калган күп булса, дип өстәде профессор Фаизов. Без бары тик аның газапларын гына киметә алабыз. Профессор Николаев та Фаизов сүзен җөпләде. Һаман ишекле түрле йөрнеп торган Әбүзәр абзый гына аларга кушылмады. Бу йөрәк миңа таныш. Ул күп нәрсәләргә түзде. Бу сынауны да узар дип уйлыйм. Һәр хәлдә аңа булышырга, кыен чакта аны ялгыз калдырмаска кирәк, дип профессор Таһиров үзенең киңәшләрен бирә башлады. Коллегалары киткәч тә Әбүзәр абзый Гөлшәһидәнең кайт дигән сүзен тыңламады. Яңадан авыру янына керде. Николай Максимович элеккечә күзләрен йомып ята иде. Аңарда бер нинди дә үзгәреш юк иде кебек. Ләкин профессорның тәҗрибәле күзләре башкалар күрмәгәнне күрә иде. Яшәячәк, диде ул. Һәм чыгарга дип кире борылганда, кинәт ава башлады. Гөлшәһидә аны тотып өлгерде һәм бер юлы авырая башлавын тойды. Маһирә Хәбировна! Дип кычкырып җибәрде ул. Маһирә ханым да күреп алды, Диләфрүз дә. Өчәүләп профессорны шундагы буш караватка яткырдылар. Диләфрүз тиз генә шприц алып килде, кислород мендәре палатада ук бар иде. Әмма Әбүзәр абзыйга берни дә кирәкми иде инде. Ул үлгән иде. Ак чәчәкләр.
5-нче бүлек. Карт артист елый. 40 елдан артыкка сузылган сәхнә тормышында аңа төрле рольләрдә бик күп күз яше түгәргә туры килде. Кем булып кына еламады ул? Сөйгән яры ятларга калган яшь егет булып та, малын җаныннан артык күргән карун сәүдәгәр булып та, хуҗалары ташлагач, иясез эт хәлендә калган карт лакей булып та, сугыш кырында якын дустын күмүче батыр солдат булып та, күз яше эрегән тимер кебек көйдереп ала торган карт эшче булып та елады ул. Әмма сәхнәдән тыш, үз йөрәгенең әрнүенә чыдый алмыйча, ул бер генә тапкыр елаган иде. Бу хәл моннан 30 еллар элек беренче хатыны үлгәннән соң булды. Менә хәзер 7-нче ун белән барганда, карт артист йөрәге үзгәләнүгә түзә алмыйча икенче тапкыр елый. Тышта әле яңа гына таң беленеп килә. Кыюсыз яктылык палата өчен тонык кына яктырткан. Авырулар саташа-саташа, ыңгыраша-ыңгыраша арып, иртәнге сәгатьтәге кыска вакытлы тынычлыкка талганнар. Төрле көйгә, төрле тавышларга тегермән тартканнары ишетелә. Кайсыдыр иреннәрен чупылдатып ала. Ачык ишек турысында төнге сестраның ак халаты күренә дә юк була. Икенче инфарктны да җиңеп аякка баскан Николай Максимович бүген өенә кайтып китәргә тиеш. Аяк йөгәре бераз ныгыгач, сәхнәгә чыгарга да исәбе юк түгел әле аның. Пенсия турында ишетергә дә теләмәде. Инвалидлыкны кире какты. Күрмәгән нәрсә түгел, күргән. Без инфарктның нәрсә икәнен беләбез, диде ул пенсия кәгазьләрен тутырыйкмы дип сораган Маһирә ханымга. Беренче инфаркттан соң ул байтак уйнады. Үзенең җитез хәрәкәтләре, җиңел йөрүшләре белән ул бик күпләрнең исләрен китәрде. Бер тапкыр Маһирә ханым аның сәхнәдәге кылануларын күргәч, бик каты кыздырды. Ләкин артист аяктан егылмаса, аны кем авыруга саный? Әле егылгач та ышанып бетмиләр. Бу юри генә кылана торгандыр дип уйлыйлар. Шулай булгач, нигә икенчесеннән соң да уйнамаска? Башкалар инфаркттан соң теләсә нишләсеннәр. Пенсиягә китәләр икән, китсеннәр. Дача алып су буенда гына яшиләр икән, яши бирсеннәр. Бүтәннәр температуралары 38 булса, өйдән дә чыкмыйлар. Артист 38 белән яшь гашыйк ролен уйный. Сөенергә генә кирәк чакта ник елыйсың бу карт артист? Таң вакытындагы күз яшьләре, изге күз яшьләре диләр. Юк бар өчен генә еламый инде кеше бу сәгатьтә. Чыдый алмаслык әрнү генә елата аны бу чакта. Әйе, нәкъ менә шундый чыдый алмаслык әрнү, зәмһәрир суык артистның йөрәген кисә иде бүген. Николай Максимович елый-елый Әбүзәр абзый турында уйлый иде. Хәле иң хәтәр вакытта Әбүзәр Гиреевич килеп, мин монда, бирешмәгез дип әйтмәсә, Николай Максимович ихтимал инде беткән дә булыр иде. Юк, сихәтле дару гына түгел, ә профессорга булган шиксез ышану да аны үлем авызыннан тартып алды. Ә профессор үзе, аның инде дөньяда юклыгына, авырулар янына моннан соң инде бер кайчан да килмәвенә һич ышанасы килми иде. Бу ниндидер башка сыймаслык бер нәрсә сыман, бу ниндидер зур гаделсезлек сыман. Ничек инде ул алай? Шул хәтле авыруларны гомере буе үлемнән коткарып килсен дә, үзе үлсен ди. Мөгаен Гөлшәһидә белән Маһирә ханым Николай Максимовичның хәле авыр дип барып әйткәндә, Әбүзәр абзыйның үз хәле дә шәп булмагандыр. Ләкин ул үзе белән исәпләшмичә, яткан җиреннән торып, больницага килгән, авыруны коткарып калырга булышкан, ә үзе бәйгедән җиңеп кайткан ат кебек, йөрәге ярылып, баскан урынында егылган. Таһировның батырлыгы яшен кебек бер яшнәп, бер күкрәп кенә ялтырап узмады. Аның батырлыгы гомер буе дәвам итте һәм көндәлек ыгы-зыгы арасында артык күзгә дә бәрелмәде. Йөрәге сыкранган чагында акылы Николай Максимовичка башканы әйтә иде. Әбүзәр Гиреевич кебек кешеләр тормыштан бер эзсез генә югалмый. Җирдә аларның җуелмас эзләре кала. Алар җисмән бетсәләр дә, эшләгән эшләре, күрсәткән батырлыклары, рухи гүзәллекләре белән башкалар күңеленә күчәләр һәм алар белән бергә яшәүләрен дәвам иттерәләр. Дөрес, моны акыл күзе белән генә күрәсең. Ләкин моны маңгай күзе белән дә күрерлек итәргә мөмкин. Монда сәнгать ярдәмгә килергә тиеш,
сәнгатьнең бөек көче бар. Ул үлгәннәрне яңадан терелтә, яңадан яшәтә ала. Бу аның гына кодрәтеннән килә. Нәкъ менә шушы таң сызылган гүзәл бер минутта Николай Максимовичның күңелендә халык өчен туган, халык өчен яшәгән, бөтен гомерен актык тамчысына кадәр халыкка биргән асыл ирнең, чын врачның якты образы инде мәңге яшәр өчен сәнгатьтә туа башлады. Дөрес, Любимов шушындый әсәрне кем язасын да әлегә анык кына белми. Бәлки аны кайчандыр шушында яткан Әбүзәр абзый терелткән Хәйдәр Зиннуров язар, бәлки башка бер кеше. Әгәр инде берсе дә язмаса, Николай Максимович үзе тотыныр. Ул да булдыра алмаса, халык тудырыр. Ничек кенә булмасын, андый әсәр һич шиксез туачак. Моңа карт артистның иманы камил. Күптән инде яктырган, күптән инде кояш чыккан, палата эшләре балкып тора. Авырулар да уянганнар. Төнлә эшләгән санитаркалар, сестралар өйләренә кайтып киттеләр. Бүтәннәре килеп, тәрәзәләрне ачтылар, идәннәрне юдылар, үзләре торып йөри алмый торган авыруларны юындырдылар. Аннары өлкән сестра Диләфрүз күренде. Ул башын кыңгыр салып, һәр палата ишеге төбендә бераз басып торды да, кирфекләрен сирпеп, үзенең нурлы күзләре белән палаталардагы барлык авыруларга елмайды. «Исәнмесез? Ничек йокладыгыз?» дип сорады. Беренче тапкыр бугай Николай Максимович бүген аны шаяртмады. Сәгать 10:00 Гөлшәһидә килде. Бераздан Маһирә ханым да палатага килеп керде. Кайтучы авыруларны алар Гөлшәһидә белән бергә карарга тиешләр иде. «Нишлибез, Гөлшәһидә? Николай Максимовичны чыгарабызмы? Әллә тагын бер атнага калдырабызмы?» дип сорады ул артистның караваты янына утырып. «Бүген кичкә үк театрга чапмаска сүз бирсә генә чыгарабыз», дип елмайды Гөлшәһидә. Николай Максимовичның терелүенә ул әйтеп бетергесез шат иде. «Эх, сез минем яхшыларым», диде артист, икесенең иңбашларына ике кулын салып. «Сез елмаясыз, сезгә күңелле. Сез тагын бер тапкыр карт исәрне үлем авызыннан тартып алдыгыз. Сез үз бурычыгызны үтәдегез. Ә мин үз бурычымны кайчан үтәрмен? Мин бит түләп бетерә алмаслык бурычлы кеше сезнең алда». Диләфрүз баярак нигә күзләрен кызарган дип сорады. «Еладым мин бүген. Бик ямансу булганга». Николай Максимович тагын бармак буыны белән күз яшен тәгәрәтеп төшерде. Юк бит инде ул. Юк. Аның алдында мин бигрәк тә бурычлы. Әбүзәр абзыйны искә төшерү Маһирә ханым белән Гөлшәһидә күңелендә дә йөрәкне сыза торган үткен сагыш уятты. Ләкин бу тойгыга бирелергә ярамый иде. Аннары көне буе җан әрнеп йөриячәк. «Николай Максимович», диде Маһирә ханым, «сезгә борчылырга ярамый. Бары тик яхшы нәрсәләр турында гына уйларга тырышыгыз. Театрга баруны хәзергә тыябыз. Сәхнә турында сүз дә булуы мөмкин түгел. Сез анда үзегезне онытып чабып йөри башлыйсыз». Николай Максимович әзрәк тынычланды, бетмәс-төкәнмәс шат күңеллелеге яңадан калкып искә чыкты һәм ул инде бер кадәр җиңелрәк тонга күчте. «Урамда йөгереп йөрмә дисәгез, анысы минем ихтыярда. Хәтта 100 адым атлаган сайын туктап 1 минут ял итегез дисәгез, аңа да риза. Әмма сәхнәдә нинди юләр драматург инфарктлы артистка исәп тотып әсәр язсын ди. Акробатик номерлар кертмәсә, шунысына рәхмәт». Башкалар сизмәделәр бугай. Әмма Николай Максимович үзе көчәнеп шаяртуның көлке түгеллеген бик ачык сизде. Һәм шундый көннәргә калдыммыни дип уйлап күңелсезләнде. Врачлар тагын әллә ни хәтле киңәшләр биреп, ул киңәшләрнең барысын төгәл үтәсәң, аксакаллы карт булыр идең. Чыгып киткәч, ул ике кулын баш астына куеп, 1 сәгать чамасы бер кем белән дә сөйләшмичә уйланып ятты. Аннары Диләфрүз килеп сөенеш әйтте. «Сезне алырга килделәр. Әйдәгез, киемнәрегезне алмаштырыгыз». Гадәттә иң якын, иң яраткан кеше юлга чыгып китсә, өй эче бушап, күңелсезләнеп калгандай була. Һич бер шир белән исәпләшмәүче, Тукай әйтмешли, Газраил белән тартышканда да елмаерга, елмайтырга үзендә көч таба алучы тынгысыз карт артист китеп баргач та, больницада беразга бушлык сизелде.
күңелсез булып китте. Аны озатканнан соң, Гөлшәһидә өскә менеп, тәрәзә яңагына килеп сөялде дә, тышка карап тора башлады. Яңадан көз. Яңадан бакчада сары яфраклар коела. Күк йөзе зәп-зәңгәр. Тик анда-санда гына ак болытлар күренгәли. Әмма бу ак болытлар күкнең саф зәңгәрлеген генә көчәйтәләр. Койманың бу ягында, утын әрдәнәләре ышыгында, гамьсез байгыш һаман кояшта кызынып ята. Ул тагын да симерә төшкән, рәтләп йөри дә алмый. Ә койманың теге ягында чәчәк аткан гөлҗимеш куагының очы күренә. Башка агачлар яфракларын, алмагачлар алмаларын койган вакытта да гөлҗимешнең бернигә карамый чәчәк атып утыруы күңелгә якты нур өсти. Ниндидер яшерен өмет тудыра. Яшәүгә ышаныч арттыра иде шикелле. Кинәт Гөлшәһидәнең карнында нәрсәдер типкәндәй булды. Ул сискәнеп китеп тынып калды. Берничә минуттан тагын типте, тагын. Гөлшәһидәнең йөзенә алсулык йөгерде. Күңеле сөенеч белән тулды. Бала. Эпилог. Әбүзәр абзый яшьлек юлларын, чишмәне урап кайту теләгенә ирешә алмады. Ләкин Гөлшәһидә белән Мансур бу турыда онытмадылар. Алар әле булса аның дөньяда юклыгына ышанып бетә алмыйлар иде. Эштән кайтып керәләрме, табын янына җыелалармы, берәр кунак киләме, алар һаман аны көтәләр. Менә кабинет ишеге ачылыр да, аннан кыска ак мыегы астыннан йомшак көлемсерәп, дәвәтиләре килеп чыгар төсле. Фатихат тәймескән онытылып, һаман аның бизәкле бәләкәй чынаягын өстәлгә китереп куя. Аңа дип шикәр ваклый. Китаплары да элеккечә тора. Язу өстәлендә дә үзе бар чактагы тәртип. Хәтта күзлеге дә ачып куелган китап өстендә. Кызыл карандашы да, блокноты да. Карты үлгәннән соң Мәдинә ханым аеруча биреште. Күзләре тагын да начаррак күрә башлады. Операциягә ул риза булмады. Гомерем күп калмагандыр, газапланасым килми диде. Ял көннәренең берсендә аларга Юматша белән Диләфрүз килде. Салкыннан икесенең дә битләре ут кебек яна иде. Тышта гыйнвар яндыра шул. Вакыт хәсрәт белән дә, шатлык белән дә исәпләшми. Уза да уза. Баланы туңдырмадыгызмы? Дип Гөлшәһидә Юматша кулыннан баланы алды да битен ачып карады. Бала имезлеген суыра-суыра әкрен генә мышнап йоклый иде. Гөлшәһидә аны сак кына маңгаеннан үпте. Ул үзе дә бала көтә. Шунлыктан кулына нәни бала алса, күңелләре әллә нишләп китә иде. Шәйләр эчкәннән соң Гөлшәһидә Әбүзәр абзый бүләк итеп калдырган ак чәчәкләр тартмасын алып килеп, дусларына аның тарихын сөйләп бирде. Аннары быел җәй Мансур белән чишмәгә барып кайтырга ниятләре барлыгын әйтте. Ник үзегез генә? Ник безне дә чакырмыйсыз? Диде Юматша дәррәү кабынып китеп. Я инде, Юматша, исәрләнмә, диде Диләфрүз кызарып, һәм иренә күз кысты. Күз кысма, барабыз дигәч барабыз, дип Юматша кырт кисте. Димәк, вәгъдәләштек, диде ул Гөлшәһидә белән Мансурга. Оештыру якларын үз өстемә алам. Люкс ышандырмыйм, әмма беренче класста аерым каюталар булачак. Гөлшәһидә белән Мансур моңа чын күңелдән шатландылар. Бергә-бергә күңелле ич. Әйткән биткән дигәндәй, җәйнең иң матур чагында алар 2 машина белән пристаньга төштеләр. Пристань кайнап тора иде. Гел пыяладан гына диярлек салынган гаҗәеп матур яңа вокзал килүчеләрне әллә кайдан үзенә тартты. Причалларда, рейдта исәпсез-хисапсыз эреле-ваклы пароходлар, елга трамвайлары, әнә су астындагы канатларында ракета очып килә. Әнә еракта су тузаны туздырып метеор китеп бара. 2-3 палубалы зур теплоходлар олы дәрәҗәләрен саклап әкрен генә кузгалалар. Бөтен тирә-юньгә музыка яңгырый, көлешкән, җырлаган тавышлар ишетелә. Кемнәрдер әйберләрен күтәреп соңга калабыз дип кешеләрне бәрә суга чабалар. Шунда ук бөтен халыкның игътибарын үзенә тартып, дикторның тантаналы тавышы яңгырый.
Космоста беренче совет хатын-кызы Валентина Терешкова. Пристаньда күпме кеше булса, барысы да шатланышып ура кычкыралар. Бөтенләй белмәгән, күрмәгән кешеләр хатын-кызларны тәбрик итәләр, аларның түбәләре күккә тигән. Уфага бара торган пароходка утыртмыйлар иде әле. Мансурлар әйберләрен читкә куеп, әзрәк көтеп тордылар. Бер егет кызы артыннан кузгала башлаган москвичка сикерде һәм аягы таеп суга мәтәлеп төште. Халык гөр килеп алды, ләкин егет ярга йөзеп чыккач, аның кызганыч кыяфәтен күреп көләргә тотындылар. Очты, әнә космостан эзлә кызыңны, диделәр шаянраклар. Йөкле чагында ямсезләнгән Гөлшәһидә хәзер яңадан гаҗәеп матурланган, буй-сыны зифаланган, йөзенә алсу сафлык йөгергән. Гел актан киенеп, кулына бала тоткан бу яшь хатынга бик күпләр ихтыярсыздан борылып карыйлар иде. Диләфрүз киресенчә бик нык ябыккан, булай да зур күзләре тагын да зурайган, алардагы нур бермә-бер арткан кебек. Ирләр әллә ни үзгәрмәгәннәр. Гөлчәчәк исә шактый үскән. Аның пристаньга беренче төшүе булганга, аңа бөтенесе яңа. Ул сораштырудан туктамый. Уфа теплоходына утырта башладылар. Безнең дуслар әйберләрне каюталарда урнаштырып, палубага чыктылар. Нәниләр йоклый иде, аларны яткырып калдырдылар. Елый башласалар ишетелсен дип, тәрәзәләрне ачтылар. Казан өстендә, кояш баешы ягында, күгелҗем болыт чаршау төсле асылынып тора. Кояш шул болыт кисәге астында калганга, көн бераз тыныграк. Әмма шәфәк буе елга өсте кебек чип-чиста. Артта яшел Ослан тауларының түбәләрен кояш нурлары яктырткан. Музыка уйнап җибәрде, теплоход кузгала башлады. Ул арада болыт астыннан кояшның бер кырые да чыкты. Теплоход причалдан ераклашкан саен, кояш та болыт астыннан күбрәк чыга барды. Баярак тоташ күгелҗем булып кына күренгән болыт чаршавы хәзер күз алдында гаҗәеп тиз үзгәрә иде. Әнә ул агара, әнә алтын сулана һәм ниндидер хыялый төсләргә кереп, бер сихри балкышка әверелә. Диңгездәй киң идел дә чырайын ачты. Күз явын алып, бөтен киңлегенә җем-җем итеп тора. Шәһәрдәге бер күлек, тузан, сөрем исләре бетеп, һава искиткеч сафланды. Битләрдән, муеннардан, чәчләрдән йомшак кына сыйпап, рәхәт җиләс җил исә. Идел киңлегенә чыгабыз, дуслар, диде Юматша, шигырь укыган шикелле күтәренке бер тавыш белән. Бер җирдә генә бикләнеп ятсаң, дөнья бала күлмәге кебек тартыйла башлый. Чынында, әнә нинди киң ул. Юматша кылачын җәйде. Карагыз бирдә нинди матурлык. Кавказларың, кара диңгезләрең бер якта торып торсын. Эшми исердең мәллә, Юматша, дип сорады Диләфрүз. Ул үз ирендә Мансур абыйсы кебек җитди итеп кенә күрергә тели иде. Әйе, бәгърем, эшми исердем. Тормыш матурлыгыннан исердем. Син дә, җаным, бик иртә акыллыланма әле. Кара бу дөньяның яменә. Һәм ул бер кулы белән хатынын иңбашыннан кочып алып, икенчесе белән идел киңлегенә, аннары зәңгәр күккә күрсәтте. Монда без, анда күз күрмәгән биеклектә лачыныбыз белән акчарлагыбыз оча. Әйдә икәү кул булгап аларга хәерле юл телибез. Уң якта карасу яшел таулар артка шуа. Сулда кичке эңгер-меңгергә күмелеп, Казан артта кала. Гөлшәһидә белән Мансур янәшә басып барьерга таянганнар. Гөлшәһидә бер колагы белән Юматшаларның сүзләрен тыңлый һәм Мансурына карап алып көлемсерәп куя. Мансур да көлемсери. Бу ике көлемсерәү бер-берсенә шундый охшаган. Монда әзрәк җил үрә башлады, диде Мансур Гөлшәһидәне култыклап алып. Әйдә, әнә тегендә ышыккарак басыйк, салкын тия күрмәсен үзеңә. Син миңа гомер буе шулай җил тидермәссеңме? Дип шаян гына көлде Гөлшәһидә Мансурына сыенып. Көчем җиткәнчә, дип пышылдады Мансур, бер аңа гына ишетелерлек итеп. Кинәт Гөлшәһидә туктады, кулын каш өстенә куйды. Мансур, кара моннан безнең больница нинди матур булып күренә икән. Больницаны гел якыннан һәм агачлар каплаган алгы ягыннан гына күрергә күнеккәнгә, ерактан аның шундый матур һәм мәхәббәт булуын алар күз алларына да китермиләр иде. Хәзер икесе дә аңа таң калып карап тордылар. Кояш үзенең соңгы нурларын бары тик шул саргылт бинага гына сипкән шикелле. Һәм ул аксыл сары бина
искиткеч хыялый караптай ике канатын җәеп, һавага, шәһәр өстенә күтәрелеп барасыман. Тәрәзәләрендә көчле ялкыннар балкый. Әбүзәр абзый аны ике канатлы килеш күрә алмады. Күрсә, бик шатланыр, сөенер иде. Бигрәк тә ул Гөлшәһидәнең уңышлары өчен куаныр иде. Шундый авыр кайгы һәм бала булуга да карамастан Гөлшәһидә кандидатлык минимумын уңышлы тапшырды. Инде караңгы төшкән. Алар Кама тамагыннан Иделнең иң киң җиренә борылалар. Дулкыннар монда көчлерәк. Дулкыннар тавышы уйларны, хисләрне көчәйтә. Алар Әбүзәр абзыйның яшьлек эзләре буйлап юлга чыксалар да, чишмәгә фақат кагылып кына үтәчәкләр. Тормыш шулай инде ул. Гөлшәһидә, Мансур, Юматша, Диләфрүзләрнең үз гомер түгәрәкләре сызыла. Алар үз мәрҗәннәрен төзәләр. Аларның кайдадыр үз чишмәләре, үз акъярлары бар. Бәлки, алар да кайчан булса ерак киләчәктә гомер түгәрәкләренең ике очын бергә тоташтырырга теләп юлга чыгарлар. Ләкин аңарча әле хәтсез еллар узар, хәтсез сулар агар, хәтсез җилләр исәр. Яшь чакта кеше үзен бу дөньяга мәңгегә килгән дип исәпли бит. Таң сызылып килгән чагында Гөлшәһидә ниндидер гаҗәп матур музыка тавышына кинәт уянып китте. Балага бөркү булмасын дип, алар төнгә дә тәрәзәне ачык калдырып, рәшәткәсен генә төшергәннәр иде. Уянгач, Гөлшәһидә иң элек галәм киңлегендә очкан Валентина турында уйлап алды. Төнне ничек үткәрде икән Валюша? Уянды микән инде? Ә музыка шундый якын, шундый таныш, шул кадәр үзенә тарта, һич түзәрлек түгел. Кинәт Гөлшәһидә калтыранып китте, башын күтәрде. Ак ярым көен уйныйлар лабаса. Ул урыныннан торды. Баласы нәни кулларын як-якка ташлап, тыныч кына йоклый. Бит урталары алсуланган. Мансур да йоклый. Гөлшәһидә халатын киеп, иңенә җылы яулыгын салды да, ишекне әкрен генә ачып, палубага чыкты. Нинди гүзәл урыннардан баралар икән. Кама. Әнә су эчендә калган тугайлар, әрәмәлекләр, агачлар. Су өстендә сыек кына алсу томан йөзә. Сүз белән аңлатып булмый торган сафлык һәм матурлык. Рәхәт салкынча. Җил исә дә, исми дә. Палубага чыккач, гармун тавышы тагын да ачыграк ишетелә башлады. Нинди бала бу сәгатьтә моңлана икән дип уйлады Гөлшәһидә һәм кызыксынып алга таба үтте. Юк, өстә түгел, түбәнге катта уйныйлар икән. Аска төшкәч, Гөлшәһидә шаккатып туктап калды. Гармунны Асия уйный иде. Күзләрен йомып, гармун өстенә яңагын куйган, тәмам онытылган. Хәтта аяк тавышында ишетмәде. Асия, диде Гөлшәһидә аңардан берничә адым кала туктап. Асия сискәнеп китте. Аннары әкрен генә кычкырып җибәрде. Гөлшәһидә тиз генә аның янына килеп, иңнәреннән кычып янына утырды. Асия шунда ук аның күкрәгенә капланып елый башлады. Ни булган мескенкәйгә? Ул бит туйга әзерләнә иде. Әллә туй сәяхәтенә чыкканнармы? Татлы газапка түзә алмыйча шулай гармун уйныймы? Я булмаса, гастрольгә барышларымы? Гөлшәһидә Асияның тормышындагы үзгәрешне белә иде. Кыш көне ул мединститутта укуын ташлап, филармониягә эшкә керде. Хәтирә апа елап килеп кызын бу акылсызлыктан туктатуны үтенде. Гөлшәһидә шул ук көнне Асияләргә барды. Озак сөйләшеп утырдылар. Асияның карары нык. Аны һич тә үзгәртергә мөмкин түгел иде. Мин көн үткәрер, җан асрар өчен генә яши алмыйм, Гөлшәһидә апа, диде ул эчке бер яну белән янып. Мин үзем дә тормыштан барысын алыр идем. Үземнән дә барысын актык тамчысына кадәр бирер идем. Мин пыскып яшәргә теләмим, янасым килә. Авыру чагымда мин бик күп нәрсә белән килешергә мәҗбүр идем. Сәламәтләнгәч, күрәсең, терелү шатлыгы, врачларга булган хөрмәт һәм аларга табыну Асиядә беренче вакытта шул хәтле көчле булган. Ул үз теләген яхшылап ачыкламыйча, элемтәне ташлап, медицинага омтылган. Мин үземне тыярга, йөрәгемә бугау салырга тырышып карадым. Булмады. Театр минем актык кыныктам дип үзеп әйтә алмыйм. Бәлки, тагын кая булса ташланырмын. Ләкин кайдадыр мин факел кебек янарга тиешмен. Югыйсә дөньяда яшәүнең ни мәгънәсе кала?
Мондый кешене юлыннан туктатырга мөмкинме? Иң көчле елгаларның агымнарын үзгәртергә мөмкин. Чын ихтыярга ия булган, туктаусыз эзләнгән кешенең омтылышына киртә салырга мөмкин түгел. Чөнки моның өчен аның канатларын кисәргә кирәк. Ә канатсыз кош һәлак була. Илдар да мондамы? Дип сорады Гөлшәһидә Асия бераз тынычлана төшкәч. Асия башын гына чайкады. Аннары читкә борылып, таң сызылган якка карый-карый, күз яшьләрен йотты. Туйга кайтам дигән иде. Шуннан соң 3 ай инде, хаты да, хәбәре дә юк. Командованиесе дә җавап бирми. Әллә... Эх, тормыш. Серле дә син, моңлы да, шатлыгың да җитәрлек, кайгың да. Көндез Гөлшәһидә Асияны гел үз янында гына тотты. Бер генә минутка да аңа ялгыз калырга, күңелсезләнергә ирек бирмәде. Халык белән бергә булгач, Асияның үзенең дә күңеле әзрәк ачылып китте. Күңелле көйләр генә уйнады. Ул Уфага, әнисенең сеңлесенә кунакка, дөресрәге, онытылмас кайгысын онытырга бара икән. Гөлчәчәкнең генә бер кайгысы да юк. Ул һаман болынга чыккан кылын кебек палуба буйлап чабып йөри. Кем дәшсә, шуның белән сөйләшә. Әнә ул тагын чәчләрен тузгытып йөгереп килә. Кулында чәчәкләр. Әнием, бу чәчәкләрне бер дә апа сиңа бирергә кушты, диде ул урындыкка утырган әнисенең итәгенә чәчәкләр бәйләме салып. Нинди апа? Дип сорады Гөлшәһидә гаҗәпләнеп. Матур апа. Ул әйтә, синең әниең доктор, ул мине терелтте ди. Гөлшәһидә чәчәкләрен кулына тоткан килеш бер Мансурга, бер Диләфрүз белән Юматшага карап алды. Теплоход үтеп баручы икенче бер теплоходны сәламләп, сузып кычкыртты. Яр буйлары бер гайрәтләнеп яңгырап алдылар да тындылар. Алда гаҗәеп якты киңлек. Кояш үзенең бөтен биниһая көченә балкый. Су өсләре җем-җем килә. Ә Кама дулкыннары теплоходка кагыла-кагыла үзләренең һич бетмәс гүзәл җырларын җырлыйлар. Кайчандыр Әбүзәр абзый тыңлаган серле дә, моңлы да җырны җырлыйлар иде алар. 1965 ел. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты, 2019 ел. Габдрахман Әфсәләмов. Ак чәчәкләр. Алтынчы бүлек. Профессорның чираттагы лекциясе тәмам булгач, курска килгән врачларның кайсыдыр сорау бирде. Әбүзәр Гиреевич, әйтегез әле, диде. 8нче палатадагы кыз ни белән авырый? Ни өчен сез аны безгә күрсәтмәдегез? Профессор кашларын җыерып, берничә минут эндәшми торды. Урынсызга яки гади кызыксыну аркасында гына бирелгән сорауларны яратмый иде ул. Аннары башын күтәрде, тере кара күзләре белән залга бераз карап торды, күзлеген салып кафедра өстенә куйды. Ике кулын кушырды. Бу аның җавап бирергә әзерләнүе иде. Медиклар телендә ниелноцере, ягъни зыян китерә күрмә дигән бер яхшы сүз бар. Шуны бер кайчан да онытмавыгызны үтенәм. Авыру ремонтка китерелгән җансыз машина да, телсез хайван да түгел. Ул үзе бер дөнья. Бик катлаулы, бик нечкә бер дөнья. Ул кызның күзләренә игътибар итүче булдымы?
Ут иде бит аның күзләре. Ә җаны аучы мылтыгы алдындагы болан йөрәге кебек тетрәп тора иде. Аны газапларга минем хакым бар идеме? Авыруга, урынсызга рухи травма ясау җинаять ул. Әгәр сез барыгыз да, бигрәк тә ирләр, аның янына килеп тотып карый башласагыз, ул сезгә юл куяр иде дип беләсезме? Юк, ул шунда ук чыгып китәр, аннары көне буе гәрләнеп елар иде. Профессор зиһенен туплап, 1 минут чамасы эндәшми торды. Күзлеген бер урыныннан алып икенче урынга куйды. Догматизм һәр эштә зыянлы. Медицинада аеруча. Күп вакытта без кабатланмый, башкаларга охшамый, гомуми законнарга сыймый торган индивидуумнар белән эш итәбез. Әгәр авыруның врачтан күңеле бисә, дәвалауның уңышлы нәтиҗә бирүе бик шикле. Авыруның ширеннән тыш күңеле бар әле. Күңеле, дип профессор кулын югары күтәрде. Сократ моннан 2000 ел элек күңелне дәваламыйча, тәнне дәвалап булмый дип әйткән. Күңелнең илаһи бер нәрсә түгеллеге, бәлки реаль физиологик күренеш булуы, нервларның иң югары эшчәнлеге кешенең психикасы икәнлеге хәзер сезнең һәрберегезгә билгеле. Үткән заманның бөек галимнәре Сергей Петрович Боткин, Григорий Антонович Захарин, Владимир Михайлович Бехтерев һәм башка атаклы клиницистлар тән белән күңелне бергә дәвалау бердән-бер дөрес метод икәнен практикада күрсәттеләр. Шул юлдан баруны безгә дә васыят итеп калдырдылар. Бөек Иван Петрович Павловның шатлык тәнне ныгыта дигән сүзләрен дә бер кайчанда исегездән чыгармагыз. Без кешене дәвалыйбыз, чирне түгел. Хәзерге көндә медицина фәненең еллап түгел, айлап, көнләп үсә баруы диентология мәсьәләсен юкка чыгармый, киресенчә, тирәнәйтә, үстерә һәм катлауландыра гына. Авыруларыбыз да Чехов заманындагы авырулар түгел. Күпчелеге югары культуралы кешеләр. Аларны дәвалар өчен алардан түбән тормаска кирәк. Гөлшәһидәнең профессорны тыңлаган чагында күз алдыннан Акъяры китмәде. Акъяр больницасындагы һәр авыруга нәкъ профессор әйткәнчә карарга тырыша башлагач, кайбер врачлар моны яратып бетермәделәр. Әллә нәрсәләргә юрадылар. Врачлар арасында ризасызлык тудырасыз. Бу врач этикасына сыймый дип әйтүчеләр дә булгалады. Бигрәк тә авылга беренче барып төшкән елларда аның күзен ачырмадылар. Бер яктан хосусый хуҗалыкка баштан аяк баткан, авыруларны карарга вакыты да калмый торган карт врач. Икенче яктан шул врач кубызына биюче райздрав мөдире аның һәр эшенә аяк чалды. Элек прокурор ярдәмчесе, аннары райфин, аннары избач булып эшләгән һәм шуннан сәламәтлек өлкәсен ныгытуга күчерелгән мөдир агай Гөлшәһидәгә кергән сайын әйтә торган иде. Врач гроза булырга тиеш. Авырулар аны күргәч, уттан курыккан кебек качсыннар. Больница кунак йорты кебек чиста да, җылы да булса, бушка әпәй ашаучылар тулып ятачак. Һәм татарча гына төшендереп бетерә алмам дигәндәй, тагын да ныгытыбрак русча өсти торган иде. Вы тут мне клинику не разводите. Ближе к жизни. Вот вам координаты, посевная, уборочная. Действуйте. Лекциядан соң профессор Гөлшәһидәне халык арасында күреп янына килде дә, гаепле сыман елмаеп, «Мин бит сезнең алда алдакчы булдым», диде. Һәм нинди көтелмәгән хәл килеп чыгуын аңлатып, гафу үтенде. «Зинһар борчылмагыз, Әбүзәр Гирәевич», диде Гөлшәһидә уңайсызланып. Монда Мансур кайткан дигән хәбәр дә таралган икән. Профессорның йөзенә шунда ук күләгә ятты. Юк сүз ул, дөрес түгел. Хәтта хәбәре дә юк. Гөлшәһидә кызарды. Аңа калса, профессор Гөлшәһидәнең Вера Павловнага килеп сөйләвен генә түгел, юләрләнеп Федосеев дамбасына төшкәнлеген дә белә иде кебек. Шулай да бу хәбәрне ишеткәч, Гөлшәһидәгә яман су булып китте. Нигәдер ялгыз каласы килде һәм ашханәдән кайтышлый бакчага кереп, тын почмакка барып утырды. Соңгы 2-3 көн эчендә җирдәге сары яфраклар тагын да күбәя төшкән. Кая карама, бөтен җирдә күздән яшь чыгара торган моңсулык. Мансур кайтмаган икән. Алай булгач, аның кайтуы турындагы хәбәр каян чыккан? Акъярда озакламый туйлар башланыр, дип уйлады Гөлшәһидә үз алдына.
Шунда сап-сары бер яфрак аның итәгенә үк килеп төште. Ул аңа 1 минут чамасы карап торды да, кинәт Асияне исенә төшерде һәм тиз генә урыныннан торып больницага кереп китте. Ләкин Асия аның белән сөйләшергә аз гына да теләге юклыгын башта ук ап-ачык сиздерде. «Алай үпкәләмәгез әле, Асия», – диде Гөлшәһидә йомшак кына. Ул биргән вәгъдәсен тотмаган, тиз килмәгән өчен Асияның хәтере калган ахырсы дип уйлады. «Эш бик тыгыз. Ни кирәк сезгә? Авыруым турында беләсегез киләме? Иртәдән кичкә хәтле гел шул турыда гына сөйләп торасым килми минем», – дип кычкырды кыз, тыңлап та тормыйча. «Юк, мин башка нәрсә турында сөйләшмәкче идем». «Сез кем соң?» «Курска килгән авыл врачы». Шәһәр авыруын карыйсыгыз килдеме? Ә минем теләсә кемгә күренәсем килми». Асия гасабиланып читкә борылды. «Зинһар, башымны катырмагыз. Минем ялгыз утырасым килә, япа-ялгыз. Эчем пыша. Елыйсым килә, үз-үземне өзгәлисем килә. Кеше киләчәгенә өметләнеп яши диләр. Ә минем нинди киләчәгем бар?» «Булай булгач, Асия, сезгә бигрәк тә ялгыз калырга ярамый». Гөлшәһидә аңа якынрак елышып утырды. «Үземнән беләм, ялгыз күңел яман сулый. Авылда мин кич кырын, терсәгемә таянып, ачык тәрәзәдән кырга, болынга карап утырырга ярата идем. Безнең тәрәзәдән уңга карасаң, арыш басуы, сулда киң болын. Аз гына җил кузгалса, басудан авыл өстенә яшел дулкыннар ишелеп килә башлый. Менә-менә авылны басып китәр төсле тоела. Ә болында йомры башлы, озын сабаклы сары чәчәкләр үсә. Кич кырын алар авыр башларын кыңгыр салып, оеп, уйга чумып утыралар кебек. Кеше генә түгел, чәчәкләр дә Асия уйдан моңлана. Төсләре дә үзгәрә. Алар инде сары булып түгел, кара су кызгылт булып күренәләр. Гүя кайгылары йөзләренә чыга. Мин уйлана башласам, Гөлшәһидә әкрен генә көлеп җибәрде. Сәхип Җамал җиңгәм аркама уклау учы белән китереп төртә. «Әйгә сагыш тутырма әле, дошман сарыгайсын», ди. Аннары мине кешеләр арасына чыгарып җибәрә торган иде. Кайгымны таратырга. Ник бу вөҗдансыз врач сары чәчәкләр, кояш баешы, күңел моңнары турында сүз кузгатты икән? Ул үзе дә сизмәстән Асияның йөрәк ярасына тоз салды бит. Һәм кыз үз-үзен белештермичә «Китегез!» дип кычкырды. «Китегез! Мин бер кемне дә күрергә теләмим. Үзе бәхетле кеше хәлен беләмени?» «Асия, сөйләмәгез. Сезнең дөньягыз түгәрәк. Ә мин 19 яшемдә кара кабергә керергә торам». Кыз хисләренә түзә алмыйча елап җибәрде. «Нинди каты бәгырьле кешеләр бар дөньяда. Кеше газаплаудан тәм табалар». «Гафу итегез», диде Гөлшәһидә урыныннан торып. Ул үзен теләсә кем белән ипләп сөйләшә алам дип йөри иде. Бу уй аңарда ихтимал үзенең матурлыгын, ягымлылыгын тою, үзендә кешеләрне буйсындыра торган бер көч барлыгын сизү һәм Акъярдагы чагыштырмача җиңел уңышлары нәтиҗәсендә туган булса кирәк. Баксаң, аңарда бернинди көч тә, сәләт тә юк. Бу кыз алдында ул бөтенләй югалып калды. Соңыннан Гөлшәһидә җәберсенүен яшерә алмыйча боларның барсында Маһирә ханымга сөйләп бирде. «Тынычланыгыз», диде Маһирә ханым аңа сабыр гына. «Врач бит ул, шәм төсле. Үзе яна, яктысын авыруларга бирә. Аның януы турында берәү дә уйламый. Аңардан бары яктылык кына көтәләр». Аннары Гөлшәһидә «Сер итеп кенә шуны да әйтим үзеңә», дип тартынып кына елмайды Маһирә ханым. «Врач буларак сезнең отышлы ягыгыз белән бергә отышсыз ягыгыз да бар. Ачуланмыйсызмы миңа? Әйтимме? Сез яшь һәм артык матур. Сез көнләшү тудырасыз. Бигрәк тә хатын-кызларда. Сезне барысы да вакыт уздырырга гына килгән кеше дип уйлыйлар. Ләкин сез авыруларга үпкәләмәгез, яме? Шуның өчен дә алар авыру инде». 2-3 көн вакыт үткәч, бүтән врачлар кайтып китеп, көндезге ыгы-зыгы басылган кичке сәгатьләрнең берсендә Гөлшәһидә яңадан Асияләр палатасының ишеген ачты.
Асия тәрәзә яңагына сөялеп, әкрен генә җырлый иде. Тавышы ягымлы һәм моңлы икән. Тәрәзә яктысында аның шәүләсе бик ачык күренә. Озын һәм матур муен, чәчен артка төйгән, борыны бигрәк тә ияге нәфис. Гөлшәһидә янына шушы тирәдәге авырулар да җыела башлады. Асия берни сизмичә тәрәзәдән караган килеш һаман җырлый да җырлый. Аны оялтмас өчен Гөлшәһидә тыңлаучыларга таралырга кулы белән ишарә ясады. Үзе палатага узды һәм кызның иңбашыннан кочып алды. Җитәр, Асиякәй, сагышланырга. Асия сискәнеп китеп, күз кырые белән аңа карап куйды. Күз карашы ягымлы түгел иде аның. Ләкин бу юлы яныннан кумады. Иңбашына салынган кулны этеп төшермәде. Нинди моңлы кич, диде ул әкрен генә. Кояш бай, күләгәләр, шәфәк. Барысы да әкрен генә тына, сүнә бара. Кеше дә шулай. Буяуларым, мольбертым биредә булса, мин авыру кыз рәсемен ясар идем. Бүтәннәрне дә сагышландырыр өченме? Дип сорады Гөлшәһидә. Сездә талант бар икән. Минемчә, кешеләргә шатлык бирә торган әйберләр иҗат итәргә кирәк. Асия иңбашларын җиңелчә генә селкетеп, нечкә иреннәрен кыйшайтты. Сез әллә бер катлы кеше, әллә бик хәйләкәр. Теге вакытта моңаеп утырган сары чәчәкләр турында сөйләп җаныма тигән идегез. Бүген шуның нәкъ киресен сөйлисез. Нигә? Чөнки мин кешеләрнең шат күңелле булуларын яратам. Теләк белән генә шат күңелле булып булса иде, дип көрсенде Асия. Сез китап укырга яратасызмы? Дип сорады Гөлшәһидә кызны күңелсез уйлардан аерыр өчен. Яратсагыз алып киләм. Сез шигырь укый торгансыздыр. Шигырьне авыру кызлар гына укырга тиешмени? Шигырьне нечкә күңелле, тирән хисле кешеләр укый. Асия эндәшмәде. Бу матур врачның нәрсә турында гәп алып баруын, дөресрәге уклау башы белән ни өчен аркага төртүен ул яхшылап төшенеп тә бетми, төшенергә теләми дә иде. Хәзер инде ул кешеләр белән беркадәр аралаша башлаган, яман сулаулары бераз кими төшкән иде. Һәм чакта Асия этеп-төртеп сөйләшә алмый инде. Җитмәсә, әлерәк кенә ул Хәйдәр Зиннуровның яңа повестен укып бетерде. Аннары 4нче палата ишеге төбенә барып, ерактан гына булса да, авырып яткан язучыга карап торды. Күңелен эчкәрде һәм палатага кайткач, тәрәзә төбенә таянды да җырлап җибәрде. Зиннуров ерак җирләргә ашкынучы яшь күңелләр турында язган иде. Ә яшьлек ул юл дигән сүз. Очсыз-кырыйсыз юл. Каты җилгә каршы бару. Кеше аягы басмаган салкын чишмәләрнең суларын эчү. Елга буйларында туктап, учакта аш пешереп, таңны күксел туманлы урманнарда каршы алу. Бер төзелешне тәмамлагач, икенчесенә, өченчесенә китү. Яшь күңелләрнең генә кулашы җитә ала торган канатлы романтика. Әгәр Асия да шундый бәхеткә ирешә алса, кинәт ул талпынып китте. Бакчада гармун тавышы ишетелә башлады. Бакчага чыгарга рөхсәтме? Дип сорады ул врачтан. Әйдәгез бергә чыгабыз, диде Гөлшәһидә, һәм Асия белән түбән төшеп китте. Ишек төбендә туктадылар, әзрәк тыңлап тордылар. Гармунчы ахрысы өйрәнчек кенә, уенының рәте чираты юк иде. Асия борынын җыерды. Аннары баскычтан төшеп, күпереп торган сап-сары яфракларга баса-баса, бакчадагы урындык тирәсенә җыелган авырулар янына китте. Гөлшәһидә дә аңа иярде. Авыруларның улы яшьтәгесе врачны күрүгә: "Иптәш доктор, Фәйзи Биккининны чакырып, безнең күңелләрне бер ачтырсагыз иде. Госпитальдә артистлар безнең янга гел киләләр иде", диде. Югыйсә әнә Гәлкәй тарта да, гармуныннан мәйше тавышлары гына чыга. "Миңа уйнап карарга мөмкинме?" диде Асия эчке сабырсызлык белән дулкынланып, һәм гармунны кулына алу белән сыздырып җибәрде. Ул башын кыңгыр сала төшеп, түбән карап уйнады һәм тыңлаучыларны гүя барсында сарман буйларына, печәннәре җиткән тугайларга алып китте. Шул көннән башлап, күңелсез больница тормышында Асия үзенә бер төрле урын алды.
Ул больница шартлары сыйдырган хәтле уйнады да, җырлады да, хәтта биеде дә. Әлбәттә, иске больница халаты, таушалып беткән иске чүәк киеп бию бик сәер иде. Ләкин Асия күбрәк чигәнчә яки һиндча муеннарын, иң башларын уйнатып биеде. Аның муен хәрәкәтләре шул хәтле гаҗәп иде. Аңа исе китеп карап торган хатыннарның берсе: «Асия, синең муеның камырмы әллә?» дип сорап куйды. Асия белән Гөлшәһидә арасында дуслык урнаша башлады. Һәм бер көнне Асия аны бакчага алып чыгып, үзенең иң яшерен, иң авыр серен дә сөйләп бирде. «Ничек башларга да белмим», диде ул иренен тешләп. «Оят. Бер врач миңа бу йөрәк белән кияүгә чыгарга ярамый диде». Асия ике кулы белән йөзен каплап, шактый озак эндәшми утырды. «Бу бит, Гөлшәһидә апа, кыз кешегә кот очкыч. Сездән яшермим. Минем сөйгән егетем бар. Мин аңа ни дип әйтергә тиешмен? Ул барыбер ышанмаячак. Ә үземә ни куаныч кала. Ихтыярсыздан манашка булу. Кайчак уйлыйм да, агу чимме дип тә куям. Мин үз-үземне кызганмыйм. Үз-үземә бик аяусыз, шәфкатьсез буласым килә. Мин Горькийның лачыны була алыр идем. Ләкин ул көрәштә яраланган. Ә мин? Нигә мин бу кадәр кимсетелгән? Нигә миңа кешеләргә бирелә торган иң гади бәхеттә бирелмәгән? Минем дә яшисем килә бит. Яшисем килә кеше төсле. Ак чәчәкләр. Җиденче бүлек. Асияның яңа борчуы турында Гөлшәһидә икенче көнне үк башта Маһирә ханымга, аннары профессорга сөйләп бирде. Әбүзәр абзый нәфрәтләнеп китте. Сүзен уйлап сөйләмәүчеләрне мин гомумән яратмыйм. Сүзен уйлап сөйләмәүче врачны мин кызган табага бастырыр идем. Әйе, ялгыш әйтмәдем, һич. Сүзнең кадерен һәм көчен язучылар белән шагыйрьләр генә түгел, врачлар да белергә тиеш. Чөнки врачлар да кеше белән, аның күңеле белән эш итәләр. Кешене үтерер өчен бер сүз җитә, ә терелтер өчен. Профессор башын чайкады. Хәтерлисезме, Гафуров дигән авыру ничек газапланды? Ни өчен? Фәкать Полина Николаевна сезнең йөрәгегез миңа ошамый дип әйткән өчен генә. Саксыз сүз, агулы хәнҗәр. Онытмагансыздыр. Сезнең кулыгыз инде төзәлмәс дип әйткән өчен Хаҗиев Тамара Ивановнага ничек рәнҗеде. Авыру үзенчә уйлый бит. Тихоновның кулы 1 елдан соң төзәлгән, Рыжовның аягы 2 елдан соң йөри башлаган. Нигә аныкы гына төзәлмәскә тиеш? Игътибар итегез. Авыру срок турында сүз алып бармый. Чөнки авыруның җитди икәнен ул үзе дә белә. Шуңа күрә дә авыруны теләсә нинди очракта да куркытырга, өметеннән аерырга ярамый. Ә Асия кияүгә дә чыгар, бала да табар. Сез аңа шулай дип әйтегез. Профессор ике кулын артына куеп арлы-бирле йөренә башлады. Аннары идән уртасында туктады. Башын чайкап алды, елмайды. Беләсезме? Бер уйласаң, Асияның иң яшерен серен безгә ачуы начар нәрсә түгел бит. Димәк, ул безгә ни дәрәҗәдәдер ышана башлаган инде. Бу сезнең уңыш, Гөлшәһидә. Әйе. Маһирә ханымның да әлбәттә. Ләкин алда кыенрагы тора әле. Әгәр без аны дәваларга алынсак, без аның авыру йөрәген генә түгел, бөтен организмын дәваларга тиеш булачакбыз. Чөнки аның бөтен организмы авырый. Без аның бөтен нерв системасын һәм профессор бармагын күтәрде.
күңелен даваларга тиеш булачакбыз. Кайсыгыз белә, Асияның сөйгән егете Казанда яшиме? Юк, диңгезче ул, диде Гөлшәһидә. Шулай ук мени. Димәк, ул хатлар белән генә юанып яши. Ә хатларның юлы кайчак бик озын була. Гел борчу, гел билгесезлек. Профессор тагын бер тапкыр кабинетына әйләнеп чыкты, сәгатенә карап алды. Миңа кайтырга рөхсәт итегез инде. Сәгать 3тә Тынычлыкны саклау комитетының утырышы була дигәннәр иде. Газетага мәкалә язасым да бар. Бигрәк күп эшлисез, Әбүзәр Гиреевич. Әзрәк үзегезне саклый төшәргә кирәк. Яшь чагыгыз түгел бит. Күңелем яшь әле минем, Маһирә, дип каш сикертеп куйды профессор. Иртәгә Фазылҗан килә, аңа Исмәгыйльне дә күрсәтик. Тагын кемнәрегез бар? Әзерләгез. Кулына таяк тотып урам буйлап барганда, Маһирә ханымның кисәтүен исенә төшереп, профессор көлемсерәп башын чайкап алды. Бу хатынга ул ачулана алмый иде. Әмма үз өе белән больница яки үз өе белән амбулатория арасын гына таптаучы, шуннан башканы белмәгән һәм белергә дә теләмәгән, үз иминлеген генә, үз тынычлыгын гына кайгырткан һәм әкренләп яңа тип мишанга әверелеп баручы врачларны гомере буе җене сөймәде. Врач профессиясын ул иң тынгысыз, иң халыкчан профессия дип саный иде. Врач һәр вакыт халык арасында булырга тиеш. Бөек медиклар врач профессиясы турында сөйләгәндә, белем, намус һәм җәмәгатьчелек дип тикмәгә генә шушы 3 нәрсәгә бер тигез басым ясамаганнар. Киң җәмәгатьчелек арасында медицина, санитария белемнәрен тарату врачның иң изге бурычы. Бу эшне безнең көннәрдә аеруча киң җәелдерергә кирәк, чөнки медицина кояшы хәзер профилактикага таба борыла. Гигиена беренче урынга күчә. Соңгы елларда картлыгы сәбәпле Әбүзәр абзый күп кенә җәмәгать эшләреннән читләшергә мәҗбүр булса да, Тынычлыкны саклау комитетында эшләвен туктатмады. Моны ул медицина өлкәсендә эшләү кебек үк үзе өчен зур мәртәбә итеп санады. Узган сугышның фаҗигасын үз башыннан кичергәнгә генә түгел, сугыш бетеп, ничә еллар үткәннең соңында да сугыш корбаннарының биниһая газапларын көн саен күргәнгә генә дә түгел. Бәлки яңа атом сугышының кешелеккә китерәчәк зыянын башкалардан тирәнрәк аңлаганга күрә, бөтен көчен биреп сугышка каршы көрәшә иде ул. Бу турыда ул бик күп чыгышлар ясады, мәкаләләр язды. Бүген дә аның чыгышын шыгрым тулы зал гаять зур кызыксыну белән тыңлады. Аксюша түти Галина Петровна уңайы белән сугыш еллары истәлекләре яңаруы аның чыгышына кабатланмас эмоциональ көч бирде. Без кешелекнең якты киләчәгенә ышанабыз. Шуңа күрә дә тынычлык өчен көрәшәбез, диде ул. Сугыш юлы белән якты киләчәккә бару, кешелекнең яртысын корбан итү бәрабәренә калганнарга бәхет яулау, акылсызлар, кешелекне сөймәүчеләр эше генә. Мин кешеләрне яратам. Мин аларның атом утында көюен теләмим. Канлы акылсызлык бөтен кешелек тарафыннан хөкем ителергә тиеш, дип көчле алкышлар астында сүзен тәмамлады ул. Ә кич белән ул өлкә газетасы өчен медицинадагы соңгы яңалыклар һәм имтомчылык дигән темага мәкалә язырга утырды. Беренче җөмләсен язды да уйга калды. Яратмады, сызды. Әбүзәр абзый әле революцияга кадәр үк ислам динен фаш итүче мәкаләләр язгалады. Моның өчен Мулла Мунтагай аңа нинди генә бәддугалар укымады, аны нинди генә тәмухлар белән куркытмадылар. Хәзер ул чаклар исенә төшкәч, профессор елмая, ләкин шунда ук чырае җитдиләнә дә, аңа бәддуга укыган Мулла Мунтагайның каберләре әллә кайчан җир белән тигезләнгән булса да, алар чәчеп калдырган агулы орлыклар әле һаман да караңгы почмакларда вакыт-вакыт шытып чыккалыйлар. Динче һәм имтомчыларның мәкерлеге тагын шунда. Алар өйдән өйгә кереп йөриләр, кешеләрнең бәхетсезлегеннән, дини хисләреннән, храфатлардан, медицинада әлегә ачылып җитмәгән яклар булудан бик оста файдаланып, барысын да астыртын рәвештә битлек киеп эшлиләр. Соңгы елларда дингә каршы көрәшнең йомшаруы бу эшне үзешчәннәргә генә йөкләп, аларның көлүеннән канәгатьләнү белән Әбүзәр абзый һич тә килешә алмый иде. Өстәлдә яшел абажурлы лампа гына яна. Түшәмдәге утлар сүндерелгән. Урамда караңгы,
Әбүзәр абзый урыныннан торды, арлы-бирле йөренеп алды. Күзе шкаф башындагы тонык кына ялтыраган Пушкин бюстына төште. Александр Сергеевичның да йөзе уйчан күренә. Әйтерсең, ул да төн йокламый нидер яза. Залдагы зур сәгать моңлы итеп кичке 8-не сукты. Өй эче шактый салкынча иде. Җитмәсә, тышта яңгыр да явып торганга, бүлмә дым да тарта. Профессор пижам өстеннән мех эчле җиңсез куртка, аягына чүәкләрен салып, җылы каталар киде. Шуннан соң яңадан өстәл янына килде. Яза башлаган мәкаләсенә, аяк өслегенә күз ташлады. Аннары нидер исенә төшкәндәй тиз генә телефон янына барып, больницага шалтыратты. Авыруларның хәлләрен сораштырды. Бары тик шуннан соң гына тынычланып, кулына каләм алды. Һәр иҗат кешесенең ниндидер бер ноктасы була. Бу ноктаның нәрсәдән гыйбарәт икәнен тәгаен генә әйтүе дә читендер. Фикер туа башлавымы, җанның үзенә бер төрле тынычланып калып, зиһеннең тышкы тәэсирләрдән вакытлыча котылып, бөтен игътибарның иң кирәкле шушы минутта бердән-бер мөһим уйга туплануымы, яки бүтән бер нәрсәме, менә шул нокта табылса, эш җайга китә. Әбүзәр абзый да, азаплана торгач, шул ноктасын тапты ахрысы, язып китте һәм мәкаләсен тәмамламыйча урыныннан тормады. Сәгать 10-ны сукканда, Әбүзәр абзый уйган арка сөякләрен язып рәхәтләнеп киерелде. Күңеле канәгать иде аның. Өйдә җылынган, бүлмәдә яктырган кебек. Александр Сергеевичның да кәефе яхшырган шикелле. Иртәгесен Фазылҗан яңгура больницага әйткән минутында килде. Хирургларның күбесе кебек Фазылҗан да буйга сынга мәһәбәт, йөзгә чибәр, яңакларында сәламәт алсулык уйнап тора. Корсагы калыная башлаган. Әмма озын халат астында сизелми диярлек. Аның ничә яшьтә икәнен тәгаен әйтү дә читен. 40-ны да 50-не дә биреп була торган билгесез яшьтәге ирләр була бит. Яңгура шундыйларның берсе иде. Киң һәм алгарак чыгып торган маңгае өстендәге бер тутам ак чәче дә шул билгесезлекне арттыра төшә шикелле. Профессор белән күптән очрашканнары булмаганга, медицина әһелләре арасындагы яңалыклар белән уртаклашып алдылар. Күбрәк яңгура сөйләде. Чөнки аның белмәгән һәм ишетмәгән нәрсәсе юк иде. Бераз тыңлагач, Әбүзәр абзый жилет кесәсеннән сәгатен чыгарды. Бу аның вакытны әрәм итмик дигән ишарәсе иде. Яңгура аңа матур итеп баш иде. Хезмәтегезгә әзермен? Шәһәр клиникаларының берсендә хирургия кафедрасы җитәкчесе доцент Фазылҗан яңгура үзеннән түбәнрәк дәрәҗәле кешеләр арасында гына түгел, үзеннән өлкәнрәк дәрәҗәле коллегалары даирәсендә дә исем абруен югары тота иде. Юк барыш белән вакытын әрәм итмәс, һәр чакырган җиргә чабып бармас, әмма кирәк урында баш та тартмас. Аның исеме гыйльми конференцияләрдә һәм республикада һәм үзәктә телгә еш алына. Матбугат битләрендә еш күренә. Җәмәгатьчелек арасында да бик билгеле иде. Җаваплы консилиумнарның берсеннән дә аны калдырмыйлар. Шуларның барысы өстенә аның кыю хирург дигән даны да шаулый. Ихтимал, шуңа күрәдер дә аның гыйльми докладлары медицина эшчеләре арасында һәр вакыт зур кызыксыну тудыра, бик күп халыкны тарта. Яшь медикларның күбесе аңа хәтта гашыйк иде. Кыюлыкка яшьләрдән дә күбрәк баш игән кеше юк бит. Кулына авыруларның тарихлары салынган папка тоткан Маһирә ханым килеп керүгә, яңгура аңа беренче булып кул бирде. Маһирә ханым үз чиратында аның сәламәтлеген сорады. Сезнең хәйр-фатихада, диде яңгура шаян гына. Сез әллә гел яшәрә барасыз инде, Маһирә ханым? Күргән сайын чибәрләнә генә барасыз. Маһирә ханым чак кына кызарып куйды. Кыз чагында яңгура аңа күз атып йөргән кешеләрнең берсе иде. Ул заманның гадәте буенча мәхәббәт хатлары да язгалады. Маһирә ханымның кара болыт кебек чәчләре вакыт-вакыт аны акылдан шаштырыр хәлгә җиткерә иде. Маһирә ханым кияүгә чыккач та яңгура бер кадәр вакыт аны оныта алмый йөрде. Ә хәзер булар барысы да ерак истәлекләр генә иде инде. Асыяның тарихын, диде профессор. Яшьлеге искә төшүдән бераз уйчанланып киткән Маһирә ханым аска карап профессорга саргылт кәгазь сузды. Әбүзәр абзый авыруның үзенчәлеге һәм диагнозы турында латинча әйтте. Яңгура аңа туры карап һәм ара-тирә аңлыйм,
төшенәм дигәндәй ияк өчен каккалап тыңлады. Күзләрендә кызыксыну ычкыны кабынды. Шактый кызыклы очрак икән, диде. Нинди степень дип уйлыйсыз? 2, 3. Анализлар нәрсә күрсәтә? Хәзергә актив процесс бара әле. Маһира ханым, Асияны чакырыгыз әле. Ишектән керүгә үк Асия, кабинетта чит кеше барын күреп, Маһира ханым артына пысты. Асия, менә монда узыгыз, менә бирегә утырыгыз, диде профессор йомшак кына. Менә Фазылҗан абыегыз сезнең белән сөйләшергә тели. Кем ул? Дип сорады кыз Маһира ханымнан шыпырт кына. Һәм шуннан соң гына профессор күрсәткән урынга барып утырды. Мин операция ясатырга килмәдем. Пычак астына үлсәм дә ятмыйм. Башта өлкәннәр белән исәнләшәләр, диде яңгыра кырыгына. Кай җирегез авырта? Әбүзәр Гиреевич белә, диде Асия киреләнеп. Миңа да сөйләгез. Асия теләр-теләмәс кенә сөйләп бирде. Яңгыра аңа ширма артына керергә, халатын салырга кушты. Асия иреннәрен чәйни башлады, торып китмәкче булды. Профессор аны туктатып тынычландырды. Шуннан соң Асия башын иеп ширма артына керде. Уяла-уяла халатын салды. Аның йөзе ут кебек яна, күзләре әрнү һәм ачу белән тулы иде. Яңгыра аны карады да, «Менә, ашамадым ич», диде. «Палатагызга кайтыгыз». Асия беркемгә дә карамыйча чыгып китте. Яңгыра кулларын юды һәм һәр бармагын аерым-аерым сөртә-сөртә, «Бу кыз урманда үскән кыргыйм әллә?» дип сорады. «Кулымны тешләп үзә дип торам». Шулай да кызганыч, 20дә күп булса 25тә ул кислород кытлыгыннан үләчәк. Парокның иң усалы. Аны фәкать иң радикаль чара операция гына коткарса коткарыр. Профессор да, Маһира ханым да иңнәрен авыр йөк баскандай сыгыла төшеп, уйга калып утырдылар. «Бу сезнең бердән-бер фикерегезме, Фазылҗан?» дип сорады профессор. «Әйе, Әбүзәр Гиреевич». Профессор яңадан уйга калды. Яңгыра кулларын сөртеп бетереп, сөлгене элеп куйды һәм урындыкка килеп утырды. «Фазылҗан, сез шуңа игътибар иттегезме?» дип сак кына сорады профессор. «Кызның гомуми хәле алай начар түгел бит. Кан составы да. Менә карагыз. Антиокардиография, электрокардиография мәгълүматлары да зарарсыз». Профессор лентаны яктыга күтәрде һәм вак-вак тешләрне күрсәтә башлады. «Шулай да аномалия ачык, Әбүзәр Гиреевич. Зонд белән тикшердегезме?» дип сорады яңгыра. «Әйе, менә йөрәкнең зонд ярдәме белән алынган рентген снимогы». Профессор негатоскопны кабызды. Яңгыра снимокны карады да арлы-бирле йөренә башлады. «Хикмәт тә шунда шул», диде профессор, үз уйларын дәвам иттереп. «Ләкин без бит әле йөрәкнең бөтен серләрен ачып бетергәнбез дип әйтә алмыйбыз». «Әлбәттә, ләкин бу киләчәк эше. Ә кыз ярдәмгә бүген мохтаҗ. Булай да шактый соңга калган. Аңа нәни чакта ук операция ясатырга кирәк булган. Минем фәкать вакытны гына беркадәр ялгыш әйтүем мөмкин. Ул, ихтимал, 30ларга, 35ләргә кадәр сузар. Ләкин ничек? Монысы бер. Икенчесе инде сезгә, терапевтларга кагыла. Зинһар гафу итегез, ләкин миңа калса терапевтларның күбесе заман башка, техника башка булуга карамастан һаман билирод кебек уйлыйлар. Янәсе йөрәккә пычак тидерергә ярамый». Профессор көлеп җибәрде. «Бу ничек була инде, Фазылҗан? Медицина тарихы моңарчы билиродны күренекле хирург дип санап килә иде. Ул вакытта йөрәк ярасын беренче булып ямаучы Ренны кая куясыз?» Яңгыра елмаеп башын чайкады. «Сез Асиягә операция ясарга риза булыр идегезме?» дип сорады профессор, сүзне тарихтан чынбарлыкка кайтарып. «Пациентка үзе риза булса, каршы түгел», диде яңгыра кыю итеп. «Ә гарантия? Цито туто эт юкунды? Тиз зыянсыз һәм авырттырмыйча?» «Юк. Яки. Әбүзәр абзыйның чырае тагын да караңгылана төште. Гәүдәсе картларча бөкрәеп, кечерәеп калды. «Яки. Сәгать сатып алучыга гарантия бирәбез. Холодильник сатып алучыга да. Ә гомерен пычак астына куючыга яки. Әлбәттә, ул яңгыраны гаепләми иде. Аның урынында бүтән хирург булса да, барыбер шул ук ачы хакыйкатьне әйтер иде. Чөнки бүгенге медицина
кайбер очракларда гарантия бирерлек көчле түгел шул әле. Порокны хирургия юлы белән дәвалау киләчәктә төп метод булачак дип әйтүчләр хәзер күбәеп бара. Әбүзәр абзый галим буларак кыю экспериментларны яклый. Ләкин ныклап тикшерелеп бетмәгән методларны практикада куллануга ул каршы. Кешенең гомере бер генә, газиз гомер. Аның иминлеге, бәхете, семьясының, якыннарының иминлеге һәм бәхете бар. Ә бәхет ул пыяла савыт. Ватылса... Мондый яшь кызга минем кулым күтәрелмәс иде, диде профессор үз алдына сөйләнгәндәй. Яңгура аның тел төбен аңлады. Сезгә моны әйтүе ансат, Әбүзәр Гиреевич, диде ул көрсенеп. Ә без хирурглар көн саен шушы дилемма алдында. Әгәр без кызгану хисенә бирелсәк, авыруны да, үзебезне дә харап итәчәкбез. Ходай безгә каты бәгырьле булырга язган. Хирургның кешелеклелеге шәфкатьсезлек аркылы үтә. Моны бик күпләр аңламыйлар һәм безне гомумән кансыз кешеләр дип сүгәләр. Бүтән авырулар бармы? Исмәгыйльнең тарихын, диде Әбүзәр абзый, һәм Маһирә ханым кулыннан кәгазьне алып Исмәгыйльнең диагнозын һәм хәлен әйтте. Мин монда сезгә дөресен әйтәм. Ярдәм итә алмам, Әбүзәр Гиреевич, диде Яңгура, профессор сөйләп бетергәч. Чалдаевка күрсәттегезме? Чалдаевка күрсәттек. Моның астма, каһәр суккан. Сезгә астматикларга операция ясарга туры килгәне бармы? Кагыйдә буларак без алардан баш тартабыз. Әйтик, баш тартырга мөмкин булмаса, башка барлык чаралар да сыналып бетеп, нәтиҗә бирмәгән булса? Әйдәгез, карыйк алайса. Исмәгыйль чираттагы приступыннан соң тәмам алҗып, караватында сузылып ята иде. Яңгура аның янына утырып, авыруны сүзсез генә карады да урыныннан торды. Мин бу бичарага операция ясап, аңа яңа газап өстәүне урынсыз дип саныйм, диде ул коридорга чыккач. Монда яки диясе дә калмаган. Профессор аңа каршы бер сүз дә әйтмәде. Ул хирургны икенче бер авыру янына алып китте. Бу авыру кызыл чалмалы кеше иде. Ул бер нәрсәгә һәм бер кемгә дә игътибар итмичә, һаман түшәмгә карап ята. Әйтерсең, үзенең бетмәс-төкәнмәс уйларының очына чыгарга тырыша. Ләкин сакал-мыегын кырдырганга, бу юлы ул артык бетеренгән булып күренми. Чырае да ул хәтле караңгы түгел. Яңгура авыруга юрганын ачарга һәм кай җире авыртканын бармагы белән төртеп күрсәтергә кушты. Авыру күрсәткәч, ул үзе шул урынга кулы белән басып алды. Авыру кычкырып җибәрде. Яңгура аңа карамыйча гына профессорга латинча диагнозын әйтте дә, кискен итеп урыныннан торды. Аның ике каш арасындагы текә сызыгы калтырый башлады. Яңгураны озаткач, Әбүзәр абзый кулларын артына куеп, кабинет буйлап йөренергә тотынды. Ул карар кабул итәргә тиеш иде. Исмәгыйль турында да, кызыл чалмалы турында да уртак фикер бар. Әгәр иң соңгы яңа препаратлар ярдәмендә дә Исмәгыйльнең кан басымы төшеп, бумасы кимемәсә, актыккы чарага, шушы авыр хәлендә операциягә тәвәккәлләргә туры килер. Кызыл чалмалы кеше тиз аякка басар төсле. Ә Асия? Асияны нишләтергә? Вакыт шиксез дә, шикле дә. Аның шулай булуы әйбәт тә, югыйсә бер эшнең дә очына чыгып булмас иде. Иртәгә Асияны я больницада калдырып дәвалый башларга, я, әгәр ул минем үз кызым булса, мин аны хирургларга бирер идемме, дип сорады профессор үз вөҗданыннан. Иртә белән профессор икенче бер хирургка, Габделкәрим Чалдаевка шалтыратты. Чалдаев обходын бетергәч, кирип чыгарга вәгъдә итте. 2 сәгатьләп вакыт үткәч, Маһирә ханым аны терапия бүлеге ишеге төбендә каршы алды. Чалдаевның буе уртачадан да тәбәнәгрәк, иелә төшеп тә йөргәнгә, читтән караганда ул бөтенләй яшь үсмергә охшый. Борын очына әйтерсең урман чикләвеге ябыштырып куйганнар. Шушы чикләвек, борын һәм күз төпләрендәге нурлы җыерчыклар аңа үзенә бер төрле сөйкемлелек бирәләр. Холкы сабыр, түшәм ишлеп төшсә дә артына борылып карамас. Профессор аңа Асия турында сөйләде. Анализларның нәтиҗәләрен, снимокларны күрсәтте. Яңгураның фикерен әйтте, үз уйлары белән уртаклашты. Дөресен әйткәндә, диде ул, Асияны хирург кулына бирергә күңелем тартмый.
Бәлки, мин картайганмындыр. Тәнкыйтьчеләр әйтмешли, консерватор була башлаганмындыр. Мин дә бу хәлдә операциягә ашыкмас идем, диде Чалдаев күп сөйләмичә. Мин аны гормоннар, иң яңа антибиотиклар белән дәвалап карамакчы булам. Чалдаев профессорның фикере белән килеште. Алайса шулай, диде профессор Маһира ханымга. Асияны үзебездә дәваларга калдырабыз. Гормоннардан башлыйбыз, аннары күз күрер. Ак чәчәкләр. Сигезенче бүлек. Федосеев дамбасына кабат бармаска ант иткән булуына да карамастан, Гөлшәһидә бүген тагын анда төште. Аның күңелен кайчанда булса, кемдә булса бер аңлар микән? Аны яхшы бер семьяны җимерергә йөрүче усал һәм бузык бер хатын дип атамаслармы? Ихтимал, бакыр чыкмас җирдән алтын эзләмә. Шундый мәхәббәт буламыни дип акыл сатучылар да табылыр. Бу ташка үлчим мәхәббәтне ташларга киңәш бирүчеләр дә. Дөнья аңа гына терәлгәнмени? Нигә бөтен күгеңне шул бер мансур каплаган дип, тирә-ягына карарга чакыручылар да табылыр. Тик ни хәл итмәк кирәк? Юри шундый мәхәббәтне эзләмәгән ич ул. Күрәсең, өлешенә төшкән көмеше шундый. Әгәр аның үз-үзен ничек тыйганлыгын, үз-үзенә карата никадәр аяусыз, шәфкатьсез булганлыгын, барлык кичергән газапларын сөйләсәң, кеше ышанмас иде. Ләкин күңел сөйгәч, утларга атсалар да, суларга салсалар да оныта алмыйсың икән. Билгеле инде Федосеев дамбасында бу юлы да ул беркемне дә очрата алмады. Шулай да анда баргач ничектер җиңелрәк булып китте. Күңелен каплап торган кара болытның бер чите ачылгандай булды. Күрәсең, бер булганмый суда тынмый дигән шикелле, җан тынычланыр өчен дә башта йөрәкнең бер тилереп алуы кирәктер инде. Больницага килгәч, Гөлшәһидә Асияның төнлә приступы башланганлыгын белде һәм шунда ук 8нче палатага китте. Авыру янында профессор утыра иде. Ул күзләрен йомып яткан кызның кулыннан әкрен генә сыйпый. Маһира ханым да шунда баскан. Гөлшәһидә уңайсызланып ишек төбендә туктап калды. Профессор башын күтәрде һәм ымлап якынрак килергә кушты. Гөлшәһидә сүзсез генә исәнләште дә, алгарак узып Асиягә карады. Кычкырмас өчен иреннәрен тешләгән. Бу көйсез кыз врачларны әрләмичә ничек түзә икән? Әллә профессордан гына тартынамы? Асия кирфекләрен күтәрде. Күзләрендә беренче көннәрдәге шелтә юк иде. Бары тик үтенү генә. Нәрсә бу? Авыруның врачларга шул кадәр ышануымы, яки язмышына буйсынуымы? Тиздән сиңа җиңелрәк булыр. Түз, кадерлем, түз, диде профессор һәм урыныннан торды. Гөлшәһидә, сезгә үтенечем бар иде. Алар палатадан чыктылар. Нәрсәдән бу, Әбүзәр Гиреевич, дип борчылып сорады Гөлшәһидә. Әле кичә генә ул шундый шат иде. Мин моны көткән идем, диде профессор уйчан гына. Һәр авыруның үз даруы табылырга тиеш. Асияның организмы гормоннар белән антибиотикларны кабул итми. Ул чагында нишлибез инде, дип аптырап сорады Гөлшәһидә. Сыналган иске метод белән дәвалый башлыйбыз. Салицилат препаратлары белән. Һәм Гөлшәһидәнең гаҗәпләнүен күреп өстәде. Узак еллар сыналган иске методларны без кайчак ашыгыбрак гамәлдән чыгарып ташлыйбыз. Яңа даруларны яңа булганнары өчен генә түгел, бәлки файдасы булганда гына кулланырга кирәк. Профессор бүген айрата уйчан, хәтта хәсрәтле иде. Гөлшәһидә аның үз хәлен сораштыра башлагач, профессор бүлдереп, йомышын әйтергә ашыкты. Аксюша түтидән телеграмма бар икән. Бүген киләләр. Ләкин сәгать 11дә профессорның институтта лекциясе.
Шуңа күрә үзе вокзалга төшә алмый икән. Вера Павловна белән икәүләп каршы алырга бара алмассызмы? Диде профессор Гөлшәһидәгә. Машина булачак, сөйләштем. Маһирә ханым менә урын әзерли. Аның бүлегенә салырсыз. Яхшы, Әбүзәр Гиреевич. Поезд ничәдә килә? 10:40-та, 7-нче вагон. Борчылмагыз, Әбүзәр Гиреевич, алып кайтырбыз. Коридор буйлап бераз уйланып баргач, профессор бик тирән көрсенеп, сез, Гөлшәһидә, Галина Петровнаның нинди кеше икәнен, минем аңа ни кадәр бурычлы икәнемне белмисез, диде һәм хәсрәтле тавыш белән өстәде. Андый кешеләр дөньяда сирәк була. Теге вакытта лекция укыганда профессорның ни өчен шул кадәр борчылган булуын Гөлшәһидә әле яңа гына аңлады. Һәм Әбүзәр абзыйның үзе өчен курыкты. Вокзалда Галина Петровнаны күргәч, аның куркуы тагын да артты. Авыру карар күзгә үк бик бетеренгән иде. Машинага аны култыклап чыгарып утырттылар. Ә палатага инде носилка белән генә алып менделәр. Аңа 4 кешелек кечерәк палатада урын әзерләгәннәр иде. Хәле авырайып киткән Асияны да шул ук палатага күчергәннәр иде. Авыруны урнаштыргач, Гөлшәһидә Маһирә ханымны култыклап алып коридор буйлап бара-бара, Әбүзәр абзыйны каршы алырга кирәк булыр, диде. Галина Петровна өчен ул бик каты борчыла. Мин аны түбәндә көтеп торырмын. Ул сәгать 1-ләргә килеп җитәргә тиеш. Хәзер күпме соң? Дип Маһирә ханым сәгатенә карады. 1:20 минут. Авыру хәзер йокларга тиеш. Әйе, Әбүзәр абзыйга аны йоклаганда күрсәтик. Беренче реакция уссын. Нәкъ шулай эшләделәр дә. Гөлшәһидә Әбүзәр абзыйны вестибюльдә көтеп алды һәм шунда ук аңа Галина Петровнаны ничек каршылаулары турында сөйләп бирде. Юлда бераз йончыганлыгын әйтте. Хәзер ваннадан, уколлардан соң авыру йокыга киткән. Аксинья Алексеевнаны Әбүзәр абзый үзе үтенгәнчә профессорның өенә илтеп куйганнар. Профессор халат төймәләрен бик озак төймәләде. Һаман аның бер чабуы озын, икенчесе кыска булып чыга иде. Соңыннан Гөлшәһидә аның төймәләрен үзе төймәләде. Рәхмәт, диде профессор. Әйдәгез барып карыйк. Гөлшәһидә аны култыклап алды. Палата ишеге төбендә профессор туктады һәм Галина Петровнага ерактан карап торды. Әгәр алдан белмәгән булса, ул аны таный да алмас иде. Элекке сөйкемле Галина Петровнадан тире дә сөяк кенә калган. Әбүзәр абзый үзен култыклаган Гөлшәһидәнең кулын ни өчендер берничә тапкыр сыйпап алды да авыру янына узды. Галина Петровна йоклый иде. Профессор аның ябык йөзенә озак карап торды. Сез артык борчылмагыз, Әбүзәр Гиреевич, диде Гөлшәһидә палатадан чыккач. Хәзер артык борчылмыйм инде. Мин начаррак булыр дип көткән идем. Гөлшәһидә аптырап калды. Моннан да начаррак нәрсә була инде? Сез барыгыз, эшегезне эшләгез, Гөлшәһидә, диде профессор. Мин әзрәк фикерләремне тупларга тиешмен. Диләфрүзгә зинһар әйтеп куйыгыз. Галина Петровна уянгач та миңа килеп хәбәр итсен. Маһирә ханымны күрсәгез, минем янга керсен әле. Бер ялгызы калгач, профессор урыныннан торып йөренә башлады. Шулай ук әлеге ташка үлчимчер микәнни? Икенче бер диагнозны кире кагу яңаны куюга караганда бик күп мәртәбәләр авыррак. Бу хәтта Таһиров кебек тәҗрибәле профессорларга да бик читен. Бүтәннәрнең фикере аңа да тыңгылык бирми, аның ихтыярына да тәэсир итә. Акылын тарката, я богаулап ук куя. Маһирә ханым килде. Галина Петровна уянган икән. Алайса әйдәгез барып карыйк, диде профессор. Һәм алар шунда ук палатага юнәлделәр. Профессорны күргәч, Галина Петровнаның кирфекләре дерелдәп китте. Башын күтәрмәкче булды. Ләкин башы хәлсезләнеп мендәргә салынып төште. Ике күзеннән яшь бәреп чыкты. Профессор кызу, нык адымнар белән аның янына килде, исәнләште, тынычландырды һәм баш очына утырды. Кул тамырын капшап саный башлады. Тамыр тибеше кызу, температурасы да бар, йөткергәл иде. Сезне дә борчыдык, диде Галина Петровна ишетелер-ишетелмәс тавыш белән һәм киткелдәп йөткереп алды. Борчып бик яхшы иткәнсез. Тынычланыгыз, Галина Петровна. Бүген юлдан соң әзрәк хәл җыегыз. Маһирә Хәбировна, дип профессор дәвалаучы врачка борылды. Үпкәләрнең томографиясын
һәм бронхография снимокларын әзерләргә кушыгыз. Иртәгә мин иртүк килермен. Шуннан соң профессор Галина Петровнага тыныч ял теләп, үз-үзенә бик нык ышанган бер кыяфәт белән палатадан чыгып китте. Профессор Галина Петровна янында ике нәрсәгә бик нык игътибар итте. Иң элек Галина Петровнаның йөзе. Рак белән авыручыларның йөзләре гадәттә җир төсле була. Галина Петровнаның йөзе алай ук түгел кебек. Профессорның игътибарын җәлеп иткән икенче нәрсә палатадагы ис булды. Мондый ямьсез ис гадәттә бронхлары авыру кешеләрнең какрыкларыннан килә. Хәер, булар әле берсе дә нәтиҗә ясар өчен нигез бирмиләр. Алай гына да түгел. Булар бик алдаучан нәрсәләр иде. Ашыкмаска, томография һәм бронхография снимокларын көтәргә кирәк. Фәкать шуннан соң гына. Ни өчен тулыда бу снимокларны ясамаганнар икән, дип кинәт уйлап алды профессор. Әллә ясап та... Аксюша түти больницадан һаман күңелсез кайта иде. Фатихәттәй түзмәде. Бер көнне тотты да сорады. Әллә Галина Петровнаның хәле начарайып киттеме? Үзеңнең дә төсләрең тәмам качкан. Юк, Фатихәттәй. Галинушкамның хәле бер көе. Бүген әзрәк сөйләшкәләде дә әле. Әбүзәр Гиреевичка бик ышанам ди. Алайса шатланырга кирәк. Шатланмаган кая инде ул? Бер үк шатланган кеше семсерләре куелып утырмый, диде Фатихәттәй. Аксюша түти алдына кайнар гөбәдия куя. Яле, ашап җибәр әле тәмлегенә әйтеп. Көне буе тамагың ачкандыр. Мин җаным кешене үтәдән үтә күрәм. Лучше ни булганын әйт тә бир. Акылым беткән. Шуңа тиле кебек моңланам ахрысы, диде Аксюша түти, һаман дөресен әйтмичә. Ашны да чиметеп кенә капты. Бу Фатихәттәй ябышса, тигәнәк кебек ябыша икән. Юк, кайгыңны эшеңә җыйма. Ат та бәр, җил таратсын. Берәрсе хәтереңне калдырдым әллә? Өемне сагындым. Шуңадыр. Фатихәттәй агара башлаган чәчен яулык астына яшерде дә: "Я инде, гөбәдиямне кайнар килеш аша", диде. "Иртәгә Галина Петровнага да алып барырсың." Рәхмәт инде. Нигә бу кадәр мәшәкатьләнәсең? Син ил өстеннән сынык җыеп йөрүне дә мәшәкать димәгәнсең ич. Заманы шундый иде бит ул чакта. Кыен чактагы яхшылык, мең яхшылык. Үпкәңне яшермә. Юк, Фатихәттәй, бер үпкәм юк. Бар дигәч бар. Шуннан соң Аксюша түти сөйләп бирергә мәҗбүр булды. Ниндидер бер кеше аны туктатып, кайдан килдегез, больницага кем урнаштырды, нигә аерым няня тоталар, күпме акча төрттегез, фәлән төгән дип сораштырып йөри икән. Әбәү әшәш, диде Фатихәттәй нәфрәтләнеп. Әбүзәргә әйттегезме соң? Юк, нигә аны борчырга? Аның болай да мәшәкате җиткән. Иртән Аксюша түти больницага киткәч, Фатихәттәй шуларны барсын да Әбүзәр абзыйга сөйләп бирде. Профессорның төсләре качты. Ул шунда ук Алексей Лукичка шалтыратты һәм бик каты тузынып: "Нинди шамакай шымчы безнең больницада йөри?" дип сорады. Алексей Лукич мәсьәләне бик тиз төшенде. Кемнәрдер кляуза язганнар, шуны тикшерәләр. Тютеев үзе Алексей Лукичтан аңлатма сораган. "Соң ни өчен минем үземә әйтмәдегез?" дип ачынып сорады профессор. "Мин аңлатыр идем дә, эше дә бетәр иде." "Бу ни, Әбүзәр Гиреевич, мин сезнең белән сөйләшергә дә куркам. Солтан Моратова эше." Тютеев үзе дә ажгыра. "Беләсез бит инде." "Кара син ул хәшәпләрне", дип уйлады профессор. Һәм шалтыратып та тормыйча, туп-туры Тютеев янына китте. Ак чәчәкләр. Тугызынчы бүлек.
Әйертән Әбүзәр абзый эшкә китмәс борын ук доцент яңгыра шалтыратты. Һәм булай вакытлы-вакытсыз борчуы өчен бик түбәнчелек белән гафу үтенгәннән соң, шаян тонга күчеп, якын кешеләр арасында гына була торган бер тәкәллефсезлек белән «Кич өйдә булырсызмы? Кунакка барам» диде. Мәдинә ханым авырыбрак торса да, Әбүзәр абзый үзе киләм дигән кешегә килмә дип әйтергә яхшы сынмады. Рәхим итегез диде. Алар булай әллә ни еш йөрешмәсәләр дә, җае чыкканда яки бәйрәмнәрдә бер-берсенә баргалыйлар иде. Мәдинә ханым белән Яңгыраның хатыны үзләрен хәтта кардәш ыру дип тә йөриләр иде. Дөрес, алар бу кардәшлекнең тамырын таба алганнары юк, әмма икесенең дә Уфа кызлары булуы хак иде. «Парлап килегез», диде Әбүзәр абзый. «Мин хәзер буйдак», дип көлде Яңгыра. «Назлы бикәмне әнкәйләргә Уфага озаттым». Әбүзәр абзый өй кешеләренә кунак киләсе бар, әзерләнебрәк торыгыз дип әйтте дә эшенә китте. Ә кичен кайтышлый кибеткә кагылып кызыл шәраб сатып алды. Ул үзе эчми, әмма кунакка берни дә куймасаң, ничектер килешми ич. Менә Фазылҗан Әбүзәр абзыйның диванында утыра. Ике кулын диван артына җәеп салган, аягын аякка атландырган. Очлы борынлы модный ботинкасы ялт-йолт итеп тора. Өстендә өр-яңа кара костюм, кар кебек ак күлмәк, ак ефәк галстугын чикләвек хәтлегенә төенләп таккан. Яңаклары алсу, киң шома маңгае өстендә бер тотам ак чәч аңа ниндидер затлылык өсти. Елмайганда бит урталары аз гына чыкраеп китә, көлгәндә авызын йырмас. Бөтен кыяфәтендә, хәтта тамак төбе белән сөйләшүендә дә үтә нечкә тәрбиялелек, җитдилек, абруй һәм дәрәҗә сизелә. «Тютеевны нишләттегез?» дип сорады Яңгыра башта рюмкасыннан, аннары хуҗа белән бер иштән куелган бәләкәй чынаяктан авыз итеп. «Аңа югарыдан да шәпәгәннәр ахрысы?» «Хәер, шул кирәк ул наданга». Бу күңелсез вакыйга турында искә төшергәч, Әбүзәр абзыйның кәефе китте. Алар Тютеев белән күзгә-күз генә сөйләшкәннәр иде. Ничек итеп бу сүз читкә чыккан икән? «Беләсезме, Фазылҗан?» диде ул кирәкле сүз эзли-эзли. «Тютеев белән без алай зурдан кубып сөйләшмәдек. Без бер өй кешеләре. Әйдә савыт-саба шалтырамыйча булмый инде». Яңгыра мәгънәле генә елмайды. «Савыт-саба гына микән, Әбүзәр Гиреевич?» диде ул, һәм рюмкасын кулына алып, алсу ялкынга сокланып карап торды. «Тютеев утырган урынында тора алмый, кызыл борыч ашаган төсле үрле-кырлы сикерә. Өстәле тирәсендә цирк аты кебек юргалап йөри. Әйтерсең, артына камчы органнар». «Алай ук булмасла», диде профессор хафага төшеп. «Шул кадәр каты булды микән ни?» «Сез, Әбүзәр Гиреевич, әйтмәсәгез әйтмисез. Әйтсәгез, кешенең үзәгенә үткәреп, гомергә онытмаслык итеп әйтәсез». «Юк, сез арттырасыз, Фазылҗан. Аннары ул миннән гафу да үтенгән. Алексей Лукич әйтте». Яңгыра башын артка ташлап көлеп алды. «Ышанмагыз, тукран тәүбәсе. Мин аны яхшы беләм. Сез аның җинбикәсенә кагылгансыз. Наданга надан дип әйтсәң, ул үзен галим дип исбат итәргә сикереп тора. Сез аның бик әшнә кешесенең кемендер больницага салмагансыз икән». «Мин, Фазылҗан, авыруларны туган тумачаларына карап дәваламыйм. Аннары үз бүлегемдә мин үзем хуҗа». «Әлбәттә», диде Яңгыра җитди итеп. «Үз бүлегеңдә дә хуҗа булмагач, нигә ярый ул? Сез әле ихтирам күрсәтеп, Тютеев янына үзегез баргансыз. Мин ул тукмак борын белән телефоннан да сөйләшеп тормас идем». «Фазылҗан», диде Әбүзәр абзый көлемсери төшеп. «Гарәпләрнең бер мәкале бар. Үзе артында берәүне дә яманлама. Җилнең җиткерүе мөмкин диләр алар». Яңгыра ияк кагып алды. «Сез хаклы, Әбүзәр Гиреевич. Тютеев авыз күтәреп сөйләргә дә тормый. Ләкин мундир мәртәбәсе дигән бер әшәке нәрсә бар. Тютеев, рус әйтмешли, как-никак җитәкче кеше. Аннары кайчак җилнең кайдан искәнен чамалауда зыян итми. Тютеев, әлбәттә, ши усак утыны. Әмма Султанморатова, анысы аның ана каплан, аңардан сак булырга кирәк иде. Әйтүләренә караганда, аңардан кайбер дәү абзыйлар да шүрли икән».
Димәк, гаепләре бар. Ул ягы бәхәссез, әмма Ходай сакланганны саклармын дигән Әбүзәр Гирәевич. Между прочим, ул Султан Моратова әнисен икенче бер больницага урнаштырган инде. Аңа үзләре урын тәкъдим итүчеләр табылган. Бүтәннәрнең ахмаклыгына мин куанмыйм, диде профессор сүрән генә. Дәүләт исәбенә, халык исәбенә яхшы атлы булырга тырышучылар бетмәгән әле. Сез артык идеальный кеше, Әбүзәр Гирәевич. Барлык кешеләр дә шулай булсачы. Сез Султан Моратованың әнисен больницага урнаштырмау белән бер нәрсә дә отмадыгыз. Ә урнаштырган кешеләр бер юлы 2 куянны атканнар. Тютеевны да канәгатьләндергәннәр. Ана капланнан да котылганнар. Сезнең 2 кан дошманыгыз гына артты. Бу уен, Фазылҗан. Мин гомерем буе уеннан читтә тордым. Ниндидер исәп-хисап белән эш итмәдем. Ярар, әйттем исә кайттым, диде Яңгура һәм хуҗаларга рәхмәт укып, өстәл яныннан торды. Аннары рояль өстендәге китапларны караштыра сорап куйды. Мансур кайтырга уйламыймы? Минем балдыскай әллә нәрсәләр такылдаган иде. Юк. Безгә берни дә язганы юк, диде Әбүзәр абзый, көрсенүен яшерә алмыйча. Җибәрмәскә кирәк иде. Катырак булырга кирәк иде. Яңгура бер китапны куеп икенчесен алды да, аның битләрен актара өстәде. Сәләтле егет ул. Яхшы шеф кулына эләксә, аңардан менә дигән хирург чыгар иде. Практикада чакта ук мин аңа игътибар иткән идем. Яшь чакта дөнья күрүдә кирәк бит, дигән булды бу турыда сөйләшергә яратмаган профессор. Ләкин барыннан да бигрәк яшь чакта тезген кирәк, диде Яңгура йодрыгын кысып. Яшь чак, яшел чак диләр. Анда да тарта, монда да. Вакыт узганын сизми дә каласың. Шуннан соң безнең агайыны 35-тә, 40-та көч-хәл белән кандидатскийын якларга керешә, 50-дән узгач докторскийга тотына, 60-та пенсияга чыга. Ә чынында сәләтле кеше 35-тә доктор булырга, дөньяны шаулатырга тиеш. Мансурга языгыз, бернигә карамастан кайтсын. Мин аны үз яныма алачакмын. Әбүзәр абзый бу тәкъдимне кабул да итмәде, кире дә какмады. Ул кунагын кабинетка чакырды. Күптән түгел генә букинистлардан сатып алган сирәк очрый торган китапларын күрсәтте. Ләкин Фазылҗан китап сөючеләрдән түгел иде ахрысы. Бу китапларга исе китмәде. Медицинага кагылышлыларын кулына алган булды, ә тарих, сәнгать, әдәбият китапларын күздән генә кичерде. Аның каравы статуэткалар аның күзен кыздырды. Күрәсең, ул сәнгатьнең бу төрен өстен куя. Шкаф башларында Александр Сергеевич Пушкин статуэткалары гына да 5-6 иде. Күбесе оригиналлар. Әбүзәр абзый берсен быел гына терапевтлар конгрессына баргач Ленинградтан алып кайткан икән. Менә монысын миңа сатмыйсызмы? Дип сорады Яңгура. Иң шәп ак мәрмәр статуэткага күрсәтеп. Сездә оннан калада Пушкиннар әнә күпме? Ахрысы сез аны бик яратасыз. Аны кем яратмыйсың, Фазылҗан? Сатасызмы? Юк, Фазылҗан, сатмыйм. Әнә вазаларның теләсә кайсысын бирә алам. Менә монда берсе бар. Мин аны Фатихәттәйдән ераграк яшереп тотам. Югыйсә тәрәзәдән атачак. Һәм ул урындыкка басып, ялангач хатын сүрәте төшерелгән вазаны тартып чыгарды. Юбилейда китергәннәр иде. Профессор Михайловский бүләге. Ярата торган иде шундый эротик нәрсәләрне. О, диде Фазылҗан телен шартлатып. Назлы бикә көнләшерлек икән. Чит илнеке булса кирәк. Ясый беләләр соң шундый нәрсәләрне анда. Моны бирсәгез, әлбәттә рәхмәт әйтеп алам. Бәйрәм ашы кара каршы дигәндәй, үзем дә буш калмам. Ул профессорның язу өстәлендәге бронзадан кыелган ау эте сынына карап алды да, миндә шуның затлырагы бар, диде. Әгәр теләсәгез, алмашка бирермен. Бу нәкъ крепостной замандагыча була түгелме? Кешене эткә алмаштыру. Һәм профессор башын артка ташлап кычкырып көлеп җибәрде. Фазылҗан вазадагы кызга артык игътибар итүен күрсәтмәс өчен өстәлдәге газетаны кулына алды. Анда Әбүзәр абзыйның мәкаләсе басылган иде. Кайчан вакыт табасыз, Әбүзәр Гирәевич, шундый мәкаләләр язарга? Диде Яңгура. Миңа да әйтеп карыйлар да, һич кенә дә вакыт арттыра алмыйм.
Теләк булганда вакыт табыла, Фазылҗан. Анысы да билгеле дөрес. Ләкин космик медицина заманында бөек проблемалар хәл ителә торган бер вакытта ул имтымнар, дини хорафатлар белән ишеп торып сугышырга кирәк микән, Әбүзәр Гирәевич? Бигрәк тә сезнең ише зур галимгә. Моны бит берәр студентка яки ассистентыгызга кушарга мөмкин. Аларга гонорары да ярап куя. Гонорар өчен генә язганда, әлбәттә, шулай итәргә кирәк. Ләкин халык өчен язганда, профессор башын чайкап алды. Халык өчен язганда, Фазылҗан, эш башкачарак. Миңа мәсәлән, бер нәрсә көн кебек ачык. Әгәр без халыкны дин сөременнән һәм имтымчылар тозагыннан тәмам азат итүгә ирешсәк, хуҗалык өлкәсендә генә түгел, культура өлкәсендә генә түгел, сәламәтлек саклау өлкәсендә дә, бик күп чирләрне бетерү юлында да алга таба зур сикереш ясар идек. Моның өчен партия, совет, профсоюз, комсомол оешмалары бар бит. Безгә ник алар икмәген ашарга? Дип көлемсерәде Яңгура. Әле ярый, бәрәңгесен димәдегез, диде профессор. Хәтеремдә юк, кемдер миңа шулай дип тә әйткән иде. Мин аңа, сез бәрәңгене корсагыгызга түгел, миегезгә тутырасыз ахрысы, дип җавап бирдем. Яңгура бу сүзләрнең ниндидер күләмдә үзенә килеп тиюен аңлады һәм газетаны куеп тирән креслога чумып утырды. Шунда гына Әбүзәр абзый аның кулындагы кызыл сәхтиян тышлы папкага игътибар итте. Яңгура аның карашын тотып алды һәм шунда ук сүзне папкага күчерде. Дөрес, ул моны бер кадәр ерактанрак башлады. Әбүзәр Гирәевич, диде ул җитди итеп. Минем дә еллар үтә бит, 50 ишекне кага. Булма, сезгә берәү дә 40тан артыкны бирми, Фазылҗан. Увы, диде Яңгура русча. Әнкәй бер 10 елга кичегебрәк таба белмәгән шул. Инде юбилей дип башны катырачаклар. Әллә кайлардан әйттеләр инде, әзерлән диделәр. Шау-шуы бик яман шул, диде профессор әкрен генә һәм ак башын чайкап куйды. Шау-шуы аның, Әбүзәр Гирәевич, ничек килер шулай китәр. Анысы мине әллә ни борчымый. Без фән кешеләре. Без яшәгән елларга түгел, үзенә тиешлесен юләр дә яши. Юбилейларда без эшләгән хезмәтебезгә йомгак ясарга, киләчәккә зарядка алырга тиешбез. Шуны күздә тотып, минем шул юбилей мөнәсәбәте белән берәр гыйльми хезмәтемне бастырып чыгарасым, фәнгә азмы-күпме өлеш кертәсем килә. Минемчә, гыйльми хезмәтне юбилейны көтеп тормыйча да чыгарырга кирәк. Шулай туры килсә генә. Әлбәттә туры килгәнгә генә, дип Әбүзәр абзыйның сүзен җөпләде Фазылҗан. Аннары безнең шартларны да исәпкә алмыйча булмый. Бездә бит андый нәрсәләргә юбилей уңае белән дә бик үк ашыкмыйлар. Үзем өчен зарлансам гөнаһ булыр иде. Нәшрият миңа уңай фикердә. Тик компетенцияле рецензент таба алмыйлар. Үзең булыш диләр. Ләкин бу четерекле эш. Берәү бер төрле, икенчесе икенче төрле аңлауы мөмкин. Шуңа күрә сезне борчырга булдым әле, Әбүзәр Гирәевич. Әлбәттә, мин сездән бик нык гафу үтенергә тиешмен. Вакытыгызны алуым өчен дә һәм гомумән әрсезләнеп алдан әйтеп кунакка килүем өчен дә. Нинди борчу булсын, ташлагыз инде аларны. Барын бар инде, мин әнкәй мәрхүмә әйтмешли, битемә бияләй каплап килдем. Аннары Әбүзәр Гирәевич, гел эштә эш, кайчак просто сөйләшеп күңелне бушатасы да килә. Бүтәннәр андый эш пошкан чакта бутылкага ябыша. Эчмәгән кешегә шул бер утырып сөйләшү кала инде. Элекке интеллигенцияның шәп яклары күп булган. Алар бер-берсенә запросто кунакка йөрешкәннәр, серләрен бүлешкәннәр. Хәзер менә мин үзем галимнәр йортында торам. Очрашканда исәнләшәбез, кунакка йөрешү юк. Чөнки бер-беребездән куркабыз. Әйе, Әбүзәр Гирәевич. Дөресен яшерми әйтсәк, шулай инде. Сезгә мин ышанып килдем. Серемне дә курыкмыйча ачам, чөнки беләм, сез намуслы кеше. Ишегездә бүре асрамыйсыз. Рецензентлыкка Габделкәрим Абдуловичны сорамассыз микән?
Хирургия өлкәсендә ул зур белгеч, аннары намуслы да. Бүтәне бит аның белгеч булудан битәр борынын җил уңаена тота. Ярар, Габделкәрим белән сөйләшеп карармын. Дөрес, хәзер аның вакыты бик тыгыз. Садыйков авырый, бөтен урология бүлеге, бөтен кафедра аның кулында. Бик үтенәм, Әбүзәр Гиреевич. Үзем дә аның эше муеннан икәнен беләм. Кайчак дус өчен үз эшеңне куеп торырга да кирәк. Без, татар интеллигентлары, бер-беребезне яклый белмибез. Килешми, фәлән, түгән дигән булабыз. Дөресен әйткәндә, үз күләгәбездән үзебез куркабыз. Урынсыз тыйнаклык башка балта түтәсе. Соңгы 20-30 елда без башка халыклар интеллигенциясе алдында үз-үзебезне бик түбән төшердек. Мин әйтер идем, шамасыз түбән төшердек. Кайчандыр бездән сабак алган кайбер Урта Азия абзыйлары хәзер безгә сәлам да бирми башладылар. Һәм алар хаклы да. Алар дөрләп яна. Без пыскыйбыз гына. Әбүзәр абзый ике кулын селекте. Кызмагыз, Фазылҗан, кызган кеше шаманы югалта. Кызмыйм, Әбүзәр Гиреевич. Просто обидно кайчакта. Элек шәхес культының зыяны тигәндер. Хәзер бит андый киртәләр дә юк. Ә сине күрмәүчеләр, башыңнан атлап үтеп китергә теләүчеләр адым сайын. Татарны татар булганы өчен генә дә алга уздырмаучылар бетмәгән әле. Мин дә татар баласы, Фазылҗан. Хөрмәт юк дип, таптыйлар дип, алга уздырмыйлар дип зарлана алмыйм. Сез үзегезне мисалга алмагыз, Әбүзәр Гиреевич. Сез бөтен дөньяга мәгълүм галим. Сезне чит ил медицинасы да яхшы белә. Сезнең ишеләр бездә бармак белән генә санарлык. Сезнең кебек кеше башка халыкларда булса, әллә кайчан академик итәрләр иде. Яңгура урыныннан торды. Кулларын чалбар кесәсенә тыгып, кысан кабинет буйлап арлы-бирле йөренеп алды. Аннары стенадагы рәсем алдына туктап, «Гафу итегез, бу кемегез була?» дип сорады. Мин монда чибәр кызны үзебезнең халык арасында күргәнем юк иде. Димәк, начар карыйсыз, дип чәнчеп алды профессор. Яңгура моны яхшы аңлады, ләкин каршы сүз әйтмәде. Озынча түгәрәк рам эчендәге рәсемне каравында булды. Монысын, Фазылҗан, бер нигә дә алмаштырмыйм. Бу минем шәкертем Гөлшәһидә. Сез бик каты тешлисез, Әбүзәр Гиреевич. Димәк, врач? Әйе. Кызганыч, киноактриса булырга кирәк иде аңа. Дөнья йолдызы булып балкыр иде. Кайда эшли? Авылда. Алайса, бөтенләй әрәм булган икән. Ул үзе башкачарак фикердә. Сер бирмәү генә. Кемгә кияүгә чыга ул анда? Иң шәп дигәндә укытучыга яки агрономга? Әйе, аның ире агроном бугай. Яңгура саубулаша башлады. Инде аяк өсте килешкенә, теге миңа күрсәткән кыргый кызыгызны нишләтергә булдыгыз, дип сорады. Дәваларга булдык. Эксперимент? Шулай да түгелде. Теге кызыл маңгайлыны? Ул терелеп килә инде. Хәтта. Икенче көнне Әбүзәр абзый Яңгураның йомышын әйтергә дип Чалдаевка шалтыратты. Ләкин үзен туры китерә алмады. Операция ясый диделәр. Эше беткәч шалтыратсын дип үтенде Әбүзәр абзый. Чалдаев кич белән генә шалтыратты. Трубканы Фатихәттәй алды. Аннары китап укып утырган Әбүзәр абзый янына кереп, авызын бөрштерә төшеп, «Бадыян бакчасы телефонга чакыра», диде. Әбүзәр абзый елмаеп, күзлеген салды да алгы бүлмәгә чыкты. Ул Фатихәттәйнең кемне Бадыян бакчасы дип әйтүен яхшы белә иде. Мәҗлесләрдә, бәйрәмнәрдә бераз эчеп алса, Чалдаев гел бер җырны җырлый. Дөресрәге, ул җырлый да, көй ота да белми. Башкалар нинди генә көй җырламасыннар, аныкы һаман шул бер Бадыян бакчасы. Бадыян бакчасында ул авыл көенә башлый, Баламишкинга суза, ай-хәйлүккә бетерә. Алар сөйләшеп алдылар. Чалдаев өенә кайтышлый кирип чыгарга булды. Трубканы куйгач, Әбүзәр абзый кухняга башын сузды. Габделкәрим балдызында пилмән ашап утыра. Безгә килгәч, чәй эчәсе килердер, диде Фатихәттәйгә көлеп. Фатихәттәй Әбүзәр абзыйга шикәр кайшысы белән шикәр ваклап утыра иде. Бер чынаяк чәй эчкән кешегә самавыр куйдым ди, дип фырылдап алды.
Әбүзәр абзый хатынына да Габделкәримнең киләсен әйтте. Мәдинә ханым белән Аксюша түти диванда гәпләшеп утыралар иде. Әбүзәр абзый да алар янына утырды. Көндез Аксюша түти көне буе больницада Галина Петровна янында була. Кичләрен Мәдинә ханым һәм Фатихат тәй белән гәпләшеп утыралар. Кайчакта буш вакыты булса, Әбүзәр абзый да сүзгә кушыла иде. Менә Мәдинә Идрисовнага сөйләп торам әле, диде Аксюша түти профессорга таба борыла төшеп. Мәдинә Идрисовна белән Фатихат тәй хәл белә килгәнгә, Галинушкам шатланып туя алмый. Ул күчтәнәчләрен мактавы. Мондый тәмле ашларны гомердә ашаганым юк иде, ди. Татаркалар ашка шул кадәр оста булырлар икән дип шаккатабыз. Юк, кадерле Аксинья Алексеевна, диде профессор көрсенеп. Сезнең алда бурычны ни генә эшләсәк тә түләп бетерә алмабыз инде без. Уйласам, кеше күңеленең шәфкатьлелеге белән бөеклегенә әле дә исләрем китә. Горурланам да, елыйсым да килә. Күз яше булай да җитәрлек булды инде, Әбүзәр Гиреевич. Бүген төштән соң карасам, Галинушкам үз алдына елмаеп ята. Ахрысы, гомерем бетмәгән әле, ди. Кичәгенәк сез дә аның белән озак сөйләшеп утыргансыз икән. Әбүзәр Гиреевич белән бик күп нәрсәләрне искә төшердек, ди. Әйе шул, урманда ул миңа карабыдай коймагы ашаткан иде. Партизаннар немец олауларын кулга төшереп, бер йөк карабыдай алып кайтканнар иде. Аннары ром эчтек. Менә дигән Париж ромы. Анысын разведчиклар немец офицерының машинасыннан ящиге белән алып кайтканнар иде. Бер тапкыр мин күлмәгемне юып маташа идем. Галина Петровна карап торды да, көлеп үзе юа башлады. Күлмәк юуның да хикмәте бар икән аның. Һәм профессор, дип башын кагып алды. Аннары хатынына мөрәҗәгать итте. Туганы бөтенләй истән чыга язган бит. Галина Петровна юка балы ярата. Зинһар иртәгә үк таба күрегез, алып барыр идем. Аксинья Алексеевна, сезне бүтән кыерсытучы юкмы? Дип кинәт сорады профессор. Юк, берәү дә кыерсытмый хәзер. Ул арада Чалдаев та килде. Өстендә тимер юлчылар кия торган ак төймәле кара шинель, башында форменный фуражка, тик кокарды салынган. Буе бәләкәй булганга, шинеле бик озын күренә. Кичә бүген парикмахерскайда булган ахрысы. Агара башлаган чәчен кыска итеп алдырган. Тик маңгай өстендә генә бер тотам чәче кире кайтарып куелган. Габделкәрим, балам, диде Фатихат тәй аны каршы алып. Шул акыллы мишәр башың белән пожарный шинель киеп йөрмәсәң ярамыймыни сиңа? Пальтолык кына акча таба торгансыңдыр бит. Акчаны без Фатихат тәй майым яртысын квартир хуҗасына бирәбез. Калган яртысын утынга ягабыз. Кайчан кәҗүнни квартира бирәләр соң инде? Хәзер бит йортларны күп салалар. Безгә дигәненең төбәсе япмаган әле, Фатихат тәй. Син бераз хәйләкәррәк бул. Йыламаган балага имчәк бирмиләр. Ялганла әзрәк. Йыласам, күздән яшь чыкмый. Ялганлаган өчен кичкенә чакта киршегән белән кыйнап тәүбә иттерделәр. Ялганларга курыксаң, башка юлын тап. Квартир бирүчеләр дә шәт авырып торганнардыр. Үзләре авырмаса, хатыннары ширли торгандыр. Ширсез хатын дөньяда юк. Бәбәкләренә терә дә әйт, квартир бирсәң дәвалыйм, бирмәсәң кәтис марш. Башкалар яхшыдан яхшыга күчә. Әллә аларга бик матур булганнары өчен генә фатир бирәләр дип беләсеңме? Мин Фатихат тәй, берни дә белмим. Шуңа күрә чыпчык кебек катып йөрисең дә. Катмыйм әле. Эштән төлке тун киям. Үзе нишләп утыра? Мәдинә апаның хәле бармы? Авырыбрак тора шул. Өебезнең салкынлыгын күрә торгансыңдыр. Синең кебек эшкә төлке тун кисәң дә җылынып булмас монда. Бер батареябыз рәтләп җылы бирми. Әйдә, кер. Зур таш бүлмәләр чыннан да кар базы кебек салкын иде. Барысы да сырма кигәннәр. Шәй янында да сырмаларын салмадылар. Әбүзәр абзый Чалдаевка яңгураның үтенечен әйтте. Ярар, вакыт булганда карармын, диде Габделкәрим. Ул озак утырмады. Абыз тәтәй белән кычанай кунакка килгәннәр дип кайтып та китте. Яратам да, кызганам да шул бадыян бакчасын, диде Фатихат тәй аны озаткач. Кичәгенәк базарда Зәмзәм Зөһрәне очраттым. Былтырлары бик сырхаулап,
көянтә кебек урталай бөгелеп йөри торган иде. Хәзер шәм шикелле туры, җен шикелле таза. Хәлен сораган идем, сөйләп бирде. 40 ел ди бер яман чир белән зәхмәт чигеп йөрдем. Бер духтырга да күрсәтмәдем ди. Казанда ди Габделкәрим атлы бер бик әгълә духтыр бар. Шуңа гына күрен диделәр. Тоттым да ди, шул Габделкәримгә бардым. Кис мин әйтәм шул шакшыны, югыйсә кабердә дә җафалар үземне. Рәхмәт төшкеренең кулы маймыни, ди. Пычак тотканын да сизми калдым. 2 атнадан терелеп тә чыктым. Хәзер анадан яңа туган шикелле тап-таза йөрим, ди. Әбүзәр абзый рәхәтләнеп кычкырып көлеп җибәрде. Врачларның осталыгы турындагы хикәяләрне ул аучылар турындагы кызыклы әкиятләрне яраткан кебек үк үлеп ярата торган иде. Ак чәчәкләр. Унынчы бүлек. Бүгенге газетаны укыдыгызмы? О, алайса сез Казан медицина дөньясындагы соңгы яңалыкны белмисез әле? Искиткеч кыю операция, мөгъҗиза. Тәбрик иттегезме әле Фазылҗан Җангировичны? Менә новатор. Менә кыюлык ичмасам. Тәвәккәлдә тау кеше дип юкка әйтмиләр шул. Бүген Казан медицина җәмәгатьчелеге арасында шундый сүзләр ишетергә мөмкин иде. Профессор Таһировка яңа хәбәрне врач Салах Саматов әйтте. Әбүзәр абзый сенсацияле газета шаушуларын яратып бетермәсә дә, сүз яңгыра турында булгач, Салахка укырга кушты. Салах газетаның соңгы битен ачты да укый башлады. Йөрәк тамыр системасы авыруларын хирургия юлы белән давалау соңгы елларда гына киң җәелеп китте. Зарарланган тамырларны капрон, дакрон һәм башка шуның ише синтетик материаллар белән пластик алмаштыру хирургияның яңа өлкәсе. 10-нчы больницаның хирургия кафедрасы мөдире Фазылҗан Җангирович Яңгура бу өлкәдә дә безнең пионерыбыз булды. Күптән түгел генә ул порок белән авырган йөрәккә бик шәп операция ясады. Ул тамырның зыянланган урынын кыю рәвештә дакрон трубка белән алмаштырды. Ауру К үзен яхшы хис итә. Сенсация бу, диде Саматов укып бетергәч. Минемчә, бу мәкаләне бөтен газеталар күчереп басарлар. Сенсация, диде профессор, Салахны салкын гына күздән кичереп. Ни өчен сез булай кырынмыйча больницага киләсез? Якагызга, галстугыгызга күз салганыгыз бармы? Шәкерт җиләне кебек майымсырап беткән. Аннары, бу нинди ат тире исе килә сездән? Бүген үк кайтып, Гиппократның 1-нче томыннан врач бүлеген укыгыз. Шул. Һич тә көтмәгәндә профессор сүзне булайга бурып Салахны хур итте. Ул ни әйтергә белмичә баскан урынында катып калды. Ә профессор кулларын артына куеп китеп барды. Һәм Асия турында уйлады. Ихтимал, Яңгура аның йөрәгенә дә уңышлы операция ясар иде. Ихтимал, Асия турында да газеталар авыру үзен яхшы хис итә дип язарлар иде. Ә профессор аны хирург кулына бирмәде. Дөрес эшләдеме соң? Бәлки, Әбүзәрнең тәне генә түгел, рухы да картайгандыр. Шуңа күрә яшьләрнең кыюлыгына мыек кабартадыр. Амбиция төрлечә була бит. Профессор тәрәзәгә күз ташлады. Әллә яңгыр, әллә кар ява. Агачлар, коймалар, барысы юеш, кара. Сенсация, дип уйлады профессор Салахның сүзләрен яңадан исенә төшереп. Нигә ярты гасыр эшләп тә ул бер генә тапкырда сенсация ясамады икән? Әллә аның тормышы, эшләгән эше кызык булмады микән? Ләкин профессорның күз почмакларында нурлы җыерчыклар хасил була башлаган иде инде.
Бер генә минутка йөрәкне көйдереп алган үпкәсе онытылды. Ул Галина Петровнаның соңгы тапкыр алынган томография һәм бронхография снимокларын тагын бер тапкыр негатоскопка куеп карады да, бераз уйланып торгач, башын кискен итеп кагып алып, нокта куйган сыман бармак буыннары белән өстәлгә сукты. Әйе, шулай. Кабинетка врачлар тула башлады. Әбүзәр абзый, аларның сәламенә дә җавап бирмичә, барысын да үз артыннан ияртеп, Галина Петровна янына алып китте. Килгән шәпкә авыру янына узды, исәнләште, тамыр тибешен тикшерде һәм елмаеп, диагноз куймыйча озак интектердемме, дип сорады. Элек ни генә әйткән булсалар да, бүген аларның, кадерле Галина Петровна, барысын да онытыгыз. Минем соңгы диагнозым бронхоэктазия. Шул. Галина Петровнаның күкрәгеннән җиңел сулыш бәреп чыкты. Врачларның да йөзләре яктырып китте. Бу бит өметсез канцер пульмоным түгел. Әйе, үпкәгездәге тап борчымасын. Ул бетәчәк. Иртәгәдән иң яңа антибиотиклар белән дәвалый башлыйбыз. Профессор Маһирә ханымга таба бурылды һәм күрсәтмәләр бирә башлады. Аннары тагын Галина Петровнага иелде, елмайды һәм «Диләфрүз бал керттеме?» дип сорады. Хәтерлисез микән, әле тегендә, партизаннарда чакта юкә балы белән чәй эчәсем килә дип бер сөйләгән идегез. Яхшылап кына бал белән чәй эчегез, яме? Маһирә ханым әле кичә үк профессорга бик көйсезләнә торган бер яңа авыруым бар дип сөйләгән иде. Ул Галина Петровна белән бер палатада ук ята икән. Профессор аның янына күчеп утырды, исәнләште. Коңгырт чәчле, нечкә кашлы һәм юка иренле Әнисә Шибәркәевага 30 яшь иде. Финанс эшчесе. Үзенең әйтүенә караганда, былтыр авырый башлаган. Хәзер инде сөйләгәндә дә тыныч кына утыра алмый, бизгәк тоткан кебек калтырана. Иреннәрен каты кысып йомган, әйтерсең авызыннан ихтыярсыздан сүз чыкмасын дип коты очып тора. Күзләре киресенчә зур булып ачылганнар. «Я, тынычланыгыз», – диде профессор кабатлап. «Сез мине күрергә теләгәнсез, шулаймы?» Ниһаять, Шибәркәевның иреннәре калтырап китте. Ул сүзләрен йота-йота ашыгып сөйли башлады. Ләкин аны аңлавы кыен иде. Ул кайдадыр, кемнәрдәндер ишеткән һәм аяк өстеннән генә укылган брошюралардагы сүзләрне генә бутап кабатлый иде. Аныңча, авыруының бөтен сәбәбе җан фәрман чабучы 20нче гасыр. Әнисе 80гә җиткән, әбисе 90ны узгач кына үлгән, ә әнисе 30да ук. Әгәр теләсәгез, сез дә алар хәтле яши аласыз, әнисе, диде профессор җитди генә. Ходаем, теләмимме, дип кычкырып җибәрде Шибәркәева. Ул чагында ачык сөйләшигән исә, теләү белән теләүнең аермасы бар. Сез нервларыгызга уйнарга ирек бирәсез. Ә аларны менә булай тотарга кирәк. Профессор кулын йодрыклады һәм башын селкеп алды. Нервлар ихтыярына бирелү хәтәр. Күтәренке күңел кешене һәр төрле чирләрдән иң калын броняга караганда да ныграк саклый. Төшенке күңел кешене киресенчә бетерә. Юк, нервлар бозылуы кешенең үзеннән түгел, заманнан. Мин беләм, мин нинди дә булса бер надан түгел. Безнең заман, әлбәттә, әби-бабайлар заманы түгел. Безнең заман кешесенең нерв нагрузкасы борынгы кешеләрнекеннән чагыштыргысы зур. Борынгылар гомер буе күрә алмаганнарны без бер атнада, хәтта бер сәгатьтә күрәбез, ишетәбез, хәтеребезгә биклибез. Ләкин бу безгә зыян итми, әнисе. Чөнки безнең организмыбыз тышкы мөхиткә үзеннән үзе яраша бара. Ә менә әбиләрне, бабайларны безнең заманга күчереп кую ихтималы булса, аларның нерв системалары безнең кызу тормышка чыдамас иде. Тәмәке тартасызмы? Дип кинәт сорады профессор. Һәм әнисәнең уңайсызлануын күреп, ташлагыз ул шакшыны, диде. Рәхәтләнеп китәрсез. Минем эшем авырта, диде Шибәркәева башын аска иеп. Маһирә ханым да профессорга латынча нидер әйтте. Шибәркәева шунда ук калтыранып китте. Курыккан тавыш белән: «Сез нәрсә әйттегез?» дип сорады. «Эшегездә суалчан юкмы?» дип әйтте ул, диде профессор күзен дә йоммыйча, һәм әнисәгә юрганын ачарга кушты.
Шибәркәева юрганын атып бәрде. Аңарда инде хатын-кызга хас оялу, тартыну хисе аз гына да калмаган иде. Ләкин шул ук вакытта аның бөтен тәне боргычлап куелган каты резинка шикелле иде. Профессор аның эченә кагылуга Шибәркәева илереп җибәрде. Нигә кычкырасыз? Авыртмый ич. Авырта, диде Әнисә, үзе дә шөбһәгә калып. Авырткач, былай кычкырмыйлар, Әнисә. Чыннан да, шуннан соң Шибәркәева кычкырмады. Авыртуын кайчан сизәсез? Ашагачмы? Йөргәндәме яки яткачмы? Төнлә. Уйлана башлыйм да, берәр кайгы хәсрәт кичермәдегезме? Юк, минем переживанияләрем булмады. Бер дә булмады, дип Шибәркәева гайри табигый кызулык белән җавап кайтарды. Аннары башын түбән иде, куллары белән йөзен каплады. Ләкин шунда ук ачты һәм илергән тавыш белән: "Нигә әллә ниләр сораштырасыз? Беләсез ич, миндә рак!" дип кычкырды. "Менә ни хәтле анализлар!" Ул мендәре астыннан бер төргәк кәгазь чыгарып юрган өстенә ташлады. "Сез миңа әйтмисез генә. Ракны баштарак тотсаң, дәвалап була. Мин укыдым. Миндә аның бөтен симптомнары бар." "Юк, Әнисә. Юк. Сез барысын да уйлап чыгаргансыз. Әйдәгез болай вәгъдәләшик. Мин кушкан даруларны эчәсез, тәмәкене ташлыйсыз, көн саен саф һавада йөрисез." "Юк, снимокта ниндидер бер томан бар." "Томан, Әнисә, һәр снимокта була. Мондый юләр уйларны башыгыздан чыгарып ташлагыз." Профессор урыныннан торып ишеккә таба китә башлагач, моңарчы бер сүз әйтмичә караватында шелтәр бәйләп утырган Кәримә башын күтәреп, аны да бу палатага күчергәннәр иде. "Әбүзәр абзый безне санга да сукмый. Ә мин тагы бармакларымның җитезлеген күрсәтим дип шелтәр бәйләп утырган булам. Без фәкыйрьләргә бер җылы сүзегез дә калмаган икән", диде. "Кәримә апа фәкыйрме?" Профессор иңбашы аша карап, кашларын күңелле генә сикертте. Тагы картайтасыз инде, Әбүзәр абзый. Балаларымны бик сагындым. Өйгә кайтасым килә." Профессор аның кулындагы шелтәрне алып карады да, бармакларын кыймылдатырга кушты. "Авыртамы? Менә булай? Яхшы. Ә сез әле канәгать түгел, чая җан. Кичә фабрикагыз белән дә сөйләштем. Путевка бирәбез диделәр. Больницадан чыгуга, туп-туры санаторийга, грәзгә барырсыз." Чая хатын аптырап калды һәм күз яшьләрен сөртә башлады. Менә син аңа җылы сүз әйт", диде профессор көлеп. "Терелтүегез өчен дә мең рәхмәт инде. Тагын путевка. Мария Митрофановнаны да квартиралы иткәнсез икән. Кичә килгән иде, сөенеченнән нишләргә белми бичаракай." Әбүзәр абзый тумбочка өстендәге китапны алды. "Такташ. Моны кем укый? Асыямы?" "Соң мин шигырь укымам инде", диде Кәримә көлеп. Асияны коридорда Салих Саматов белән сөйләшеп торган җирдә күрделәр. Профессор аңа бармак янап узды. Маһирә ханым профессорны тагын бер яңа авыру янына алып китте. Бу авыру врач белән сестраны бер генә минутка да яныннан җибәрми. Китсәләр разбой сала. Тютеевка, тагын әллә кемнәргә зарланачагын әйтә. Әгәр аңа бер нәрсә була калса, бөтен врачларның башы китәсе имеш. Алай гына да түгел, бөтен дөнья җимереләчәк янәсе. "Андыйларга исегез китмәсен", диде профессор. "Үзе генә сөйләсә бер хәл иде. Тютеев та тиргәде. Күп нәрсәне оныта башладыгыз", ди. "Әгәр тагын шалтыратсалар, профессор белән сөйләшегез дип әйтегез. Үзегез сөйләшмәгез." Алар палата ишеге төбенә килеп җиткәннәр иде. Профессор Маһирә ханым күрсәткән авыру янына утырды, исәнләште. "Ханзафаров Мөстәкыйм Максутович, 55 яшь, хезмәткәр", дип таныштыра башлады Маһирә ханым. 59 елдан бирле гипертония белән җәфалана. Йөрәк приступы эштә чакта башланган, больницада 4-нче көн приступы кабатланганы юк. Электрокардиограмма 2 тапкыр алынды. "Хәзер сез сөйләгез", диде профессор Ханзафаровка. "Иң башлап шуны әйтергә тиешмен, иптәш профессор. Минем ни кадәр таләп итүемә, хәтта протест ясауыма да карамастан, шикаятьләр кабул итмим. Хәлегез турында сөйләгез." Ханзафаров турсаеп:
Минем хәлем бик авыр, иптәш профессор, диде. Шуңа да карамастан, историямдә должностьымны без сезне эшкә алырга җыенмыйбыз. Моның әһәмияте юк. Ник булмасын? Номенклатурный работникка мөнәсәбәт бездә бар кешегә мөнәсәбәт бер, ләкин сез күрәм авырмыйсыз, дип профессор урыныннан тора башлады. Ничек авырмыйм? Дип кычкырып җибәрде Ханзафаров. Менә йөрәк ничек кыса, шәнчи, обкомда чакта кадый башлады. Анда бераз борчылган идегезме әллә? Биразга гына безнең мыегычы да селкенми, иптәш профессор. Алда ни булганын искә төшерсәң дә, кирәкми алайса. Шуннан туры больницага озаттылармы? Что сез, иптәш профессор? Партийный органда сер бирергә. Өйгә кайткач хатынга аяк астында бәләләр чыгарга тора әле. Әллә һавалар аязганчы курортка фәләнгә барып кайтыйммы дигән идем. Ул ярты юлда кәкрәясен килсә бар, ди. Хатын минем медицинада грамотный кеше. Врачлар үзләре дә аның белән бәхәсләшә алмыйлар. Шуннан йөрәк тагын обкомдагы кебек шәнчеп куйды. Төнлә уянып китсәм, сулыш ала алмыйм. Күкрәкне тәмам каплаган. Хатын телефонга: "Ишетеп торам, тиз булыгыз, хәзер үлә", дип кычкыра. Мин, конечно, тоже шыр җибәрдем. Профессор тыңлый-тыңлый электрокардиограмма лентасын кулына алды. Ленталарның берсен профессор озаграк карады кебек. Ханзафаров тынып калды. Җаны табаннарына төшкән хәлдә Әбүзәр абзыйның йөзен күзәтте. Аңа калса, пленка кара урыннарда профессорның да йөзе караңгылана төшә. Пленка агарса, профессорның да йөзе яктыра кебек. Кара урыннар пленкада күбрәк. Ханзафаровның аскы ирене калтырый башлады. Әллә шул үземе? Профессор канәгатьсезләнеп аңа таба борылды. Кайда ишеткән идем мин бу лыбыр тавышны, дип уйлап алды. Юрганыгызны ачыгыз, диде профессор авыруга, һәм фонендоскопын колагына җайлый башлады. Ләкин авыруның күкрәгендә ялангач хатын сурәте күреп, "Ябыгыз бу шакшыны", диде һәм авыруны күлмәге аркылы гына тыңлады. Аннары Маһирә ханымга мөрәҗәгать итеп, "Санус", диде. "Авыртулар туктамаса, Новокаин блогы ясарга мөмкин. Сезгә мөстәкыйм. Максутович. Куркырлык, борчылырлык урын юк. Тизрәк тирләсегез килсә, тыныч кына ятыгыз. Онытмагыз, монда больница. Сезнең белән янәшә бүтән авырулар ята. Аларны да хөрмәт итәргә, тынычсызламаска кирәк. Эшегез бик мәшәкатьлеме?" "Минекеннән дә мәшәкатьлерәк эш дөньяда бар микән?" диде Ханзафаров бер юлы җанланып китеп. "Снапсбыт. Көне буе кулактан телефон төшми. Әлдә ничек телефон трубкасы түзә." Хәзер профессор танып алды. Солтан Моратованың әнисен больницага салмаган өчен менә шушы абзый да аны телефоннан теткән иде. "Тәмәке тартасызмы?" дип сорады профессор. "Көненә бер алтын чәч, бер шүрәле." "Диләфрүз", диде профессор сестрага. "Тумбочкадагы барлык шүрәлеләрне, алтын чәчләрне чүплеккә ташлагыз." Аракы белән дуслык ничек?" дип сорады профессор авырудан. "Чамалы. Диләфрүз, карагыз әле тумбочкасын ачып. Снапсбытлар запассыз булмаска тиеш." Һәм чыннан да Диләфрүз оннан унлап пачка папирос белән бер бутылка коньяк чыгарды. Больница режимын бозган өчен профессор Ханзафаровны бик каты кисәтте. Әгәр яңадан бер тамчы эчемлек тапсалар да, больницадан бер минут тотмый чыгарып җибәрәчәкләрен әйтте. "Менә шул, мөстәкыйм. Моннан соң тәмәке тартмаска, бер тамчы аракы эчмәскә." "Бөтенләйгәме?" дип куркып сорады Ханзафаров. "Әйе, бөтенләйгә. Ул чагында дөньяда яшәүнең ни кызыгы кала? Үлгәнең артык." "Менә мин аракы да эчмим, тәмәке дә тартмыйм. Үләргә ашыкмыйм." Профессор урыныннан тора башлагач, Ханзафаровның аскы ирене тагын калтырый башлады. "Әбүзәр Гиреевич, авырта бит", диде ул ялварып. "Сез зинһар әйтегез инде аларга." Врачларга ишарәләде. "Мине ялгыз калдырмасыннар инде. Яки хатынга дежурить итәргә рөхсәт бирегез. Югыйсә котым оча." "Ышанмыйм. Сезнең шикелле таштан яралган егет куркырга тиеш түгел." "Әллә мине беләсезме?" дип шатланып сорады Ханзафаров. "Миңа зур-зур галимнәр килгәли. Буш кайтармыйм. Белмәгәнмен.
Миңа да 3-4 табак түбә калай кирәк иде, дип ак мыегы астыннан көлемсерәде профессор. Түбәне атна сайын килеп төзәтәләр, төзәткән сайын ярты литр алып китәләр. Жуликлар, диде Ханзафаров. Менә мин үземнең 100 Мөхәммәтемне җибәрим әле сезгә. Зинһар кирәкми, диде профессор. Безгә килеп йөри торган слесарьларның да берсе Мөхәммәт. Йөзәү килсәләр, бүлдереп бетерерләр. Бегайбә. Хатыныгызга дежурить итәргә рөхсәт юк. Бүтән чакта хатыныгызның сүзеннән чыкмагыз, әмма медицинага килгәндә, аның сүзенә колак салмау әйбәтрәк. Врач белән киңәшкән булсагыз, сез хәзер курортта йөрер идегез. Соңыннан кабинетына кайткач, профессор Шибәркәева белән Ханзафаров турында Маһирә ханымга менә нәрсәләр әйтте. Шибәркәева ипохондрия белән авырый. Җитмәсә, футболчылар кулына эләккән. Кызганычка каршы авыруларны футбол тубы кебек тибеп йөртүче врачлар бездә очрап куя әле. Күрдегезме? Шибәркәева күпме кәгазь җыйган. Котычкыч бит бу. Хәзер ул үз ширен түгел, кәгазьдәге ширене дәвалауны таләп итә. Һич шиксез ниндидер рухи травма кичергән. Хәзер шуны яшереп маташа. Хәзергә аңа тынычландыра торган дарулар гына бирегез. Ләкин ул безне җафа чиктерәчәк әле. Бу Асия генә түгел. Асия моның янында алтын. Әлбәттә, холкын әйтәм. Профессор хаклы иде. Шибәркәеваның хәсрәте бар иде. Моннан 2 ел элек аның ире үлә. Ире үлеп, ел үткәч, Шибәркәева яшьлегендә күзе төшеп йөргән бер ирне очрата. Ул Мәскәүдән командировкага килгән була. Алар бакчаларда йөриләр, ресторанга кереп утыралар, аннары гостиницага кайталар. Беркадәр вакыттан соң Шибәркәева буйга уздым дип уйлый башлый. Эшендәге иптәшләреннән, өй халкыннан бик каты ояла. Кабаланып врачка чаба. Врач аңа сез чыннан да йөкле дип әйтә. Каты очкан Шибәркәева аборт ясатырга йөгерә. Икенче врач карый да, юк сүз дип кире кайтара. Шибәркәева тамам аптырап өченчесенә бара. Шулай итеп ул унлап врачка җитә. Хатын-кыз авырулары буенча шәһәрнең атаклы профессоры Горшковка күренә. Ул Шибәркәеваны карый да, минем дөньяда бик күп юләр хатыннарны күргәнем бар. Әмма сезнең кебек акылсызны һич очратканым юк иде ди. Кайтырга, врачларга йөрмәскә куша. Сез йөкле түгел, ди. Шибәркәева өенә кайта, әкренләп тынычлана, ләкин бераздан яңадан шиккә төшә. Очраклы рәвештә ул хатын-кызларда рак дигән темага лекция тыңлый. Лектор ракның симптомнарын бәйнә-бәйнә саный. Шибәркәева аны тирләп пешеп тыңлап утыра. Икенче көнне рак турындагы брошюраларны җыя һәм үзендә рак симптомнары эзли башлый. Вәсвәсәгә бирелгән күңелгә ниләр килми. Ул яңадан врачларга чаба, үзенең авыруы турында китапта язылганча сөйләп йөри. Әгәр бу юлы да аңа профессор Горшков шикелле каты куллы бер врач очрап, юк авыруны эзләп йөрмәгез дип әрләп кире кайтарса, ихтимал шуның белән Шибәркәева сәламәтләнгән дә булыр иде. Кызганычка каршы ул, профессор әйткәнчә, футболчылар кулына эләгә һәм йөри торгач, больница койкасына килеп егыла. Ханзафаровта да шушы чирнең башлангычы бар, дип сүзен дәвам итте профессор. Ләкин ул авыруын уйлап чыгармый. Ул шын авыруын зурайтып күрсәтә. Гади агравация. Йөрәгендәге спазмалар бетү белән үк ул сәламәтләнә башлаячак. Аны Николай Максимович янына күчергәндә яхшы булыр иде. Ханзафаров шикелле тәкәббер бәндәләр кеше сүзеннән бик куркалар. Ул чагында кызыл чалмалы авыруны бүтән палатага күчерик, диде Маһирә ханым. Юк, ярамый, аны кузгатырга ярамый, ханым. Аның хәтере калуы бар. Ул чыккач. Кич аш янында Фатихәттәй гадәтенчә өй салкын дип зарланырга тотынгач, профессор Ханзафаровның 100 Мөхәммәтен исенә төшерде һәм шул турыда Фатихәттәйгә көлә-көлә сөйләп бирде. Эй, әбүзәр, диде Фатихәттәй аңа каршы. Бала да бала, син дә бала тормыш мәсьәләсендә. Шундый зур начальник үз кешесен җибәрәм дип торганда баш тарталармыни? Әнә кара, бөтен стенасы юп-юеш, бармак белән төртсәң, шкатуры кыелырга тора. Шул бетмә сыйрыстан үзең авырыйсың. Мәдинә бичаракай саулыкка туймый. Минем күкрәкләрем чәнчеп тора.
Кунакта сызлана башлады. Аннары бу шумлык башы батареялар. Жылысы юк, суы тама. Иртәнчәк базардан кайтсам, шиләк тулган да идәнгә күл булып су җәелгән. Астагы күршеләр гауга күтәрделәр. Иртәгә домоуправлениегә кереп Мөхәммәдне чакырырмын, диде профессор. Ул исерек баштан юньле эш көтеп буламыни? Уклау белән башына кундырасы гына бар. 100 Мөхәммәд килсә нишләрсең? Дип елмайды профессор. Уклау белән генә кыйнап озата алмассың бит. Начальнигы юньле кеше булсын. Юньле булса, синең сүзеңә генә карап тормас әле. Мин дә сөйләшә белер идем, дип сөйләнде Фатихәттәй үз алдына. Профессор җитдиләнеп китте. Юк, Фатихәттәй, килсә дә ишектән кертмә. Әйткән булсын. Ярар, миңа буйрык биреп утырма, пожалуйста. Мин сиңа врачта, сестрада түгел. Фатихәттәй, вольный казак. Әбүзәр абзый эшче катып көлә башлады. Көлмә, диде Фатихәттәй кырыс кына. Бер көнне Мәдинә яңгураларга йомыш белән җибәргән иде. Өйләренә барып керсәм, таңнар калдым. Күзләрем сукрая дип торам. Ул мебельләре. Безнеке шикелле сарлы-мырлы тузан оясы түгел. Бар да бер очтан, бар да импорт. Полированный, көзге кебек ялт-йылт итеп кенә тора. Мин әйтәм, буларга тузанда кунмый торгандыр инде. Кунса да бер генә сыпырырлык. Безнекеләрнең сырларыннан тузанны сөртә-сөртә җаннарың чыга. Ул китапларыбыз тагы, аларныкы пыяла шкаф эчендә генә. Ул абажурларын күрсәң, безнеке кебек тутыгы бетмәгән, калфагы ватылмаган. Кайчан алган идек ул люстраны? Мансурда юк иде әле ул чакта. Пыяласы ширеп беткәндер. Пыяла, Фатихәттәй, 1000 ел торса да шеремей. Болгар пыяласы гына шеремей ул, диде Фатихәттәй үз сүзен бирмичә. Моннан 10 еллар элек ул болгар хәрәбәләрен карарга барып, аннан әллә нихәтле пыяла ватыклар алып кайткан иде. Инде килеп ул гөлләре, дип Фатихәттәй дәвам итте. Безнеке кебек старомодный фикус-тамикус, пальмы түгел. Пыяла калфак эчендә генә үсә торган, искусственный. Кыягы тузанын сөрткәндә кулыңны кисеп бетерми. Көн сайын су сибәсе дә юк. Профессор сәгатькә күз төшерде. Булды, Фатихәттәй, сеанс бетте. Аш-суың өчен рәхмәт. Аш булсын, диде Фатихәттәй, һәм савыт-сабаларын җыештыра-җыештыра үз алдына сөйләнә бирде. Начальнигы юньле булса, 100 Мөхәммәте килми калмас әле. Ак чәчәкләр. Беренче бүлек. Һәр кемнең диярлек күңелендә ерак бала чактан калган я берәр бик матур истәлек, я берәр күңелле вакыйга, я берәр кызыклы күренеш саклана. Бик озак еллар буенча онытылып, кайдадыр хәтер мәгарәсендә посып яткан ул кадерле истәлекләр бер көн таң беленгән тын минутларда кинәт уянып киткәч, һичбер сәбәпсез нисез кузгалалар да, кешенең күңеле әллә нишләп китә. Күзеннән татлы яшь бәреп чыга. Әмма кайгы хәсрәт яше булмаганга, ул йөрәкне көйдерми, бәгырне телми. Кеше киресенчә үзендә бер җиңеллек һәм паклык хис итә. Бер җире авыртмый, бер җире борчымый, гүя кайдадыр җиһанда йөзеп йөри сыман. Кеше уйга чума, ул хәтерли башлый, очы да, кырые да юк аның хәтеренең. Күзләре ачык, бүлмә эче аз гына яктырган, әмма ул берни күрми. Ул кайдадыр бер ямьле болында йөри сыман. Янәшә караваттагы авыруларның авыр һәм борчылы сулышлары, ыңгырашулары аңа ишетелә дә, ишетелми дә. Колак төбендә аның бүтән тавышлар. Кемнеңдер назлы иркәләве, гызырләре, шилтер-шилтер аккан чишмә җыры кебек моңлы музыка.
Бүген таң алдыннан уянып киткәч, Галина Петровнадан нәкъ шундый татлы кичерешләр эчендә калды. Әгәр ул врач булмаса, ихтимал, алданрак та шатланган булыр иде. Ул авыруының җитдилеген яхшы белә. Шатланырга ашыкмый. Бөтен хисләрен нык тезгендә тота, көче җиткән кадәр тыя иде. Врач кешегә сер түгел, күп очракта шулай да була. Больницага кергәч, теге бу даруның вакытлы сихәте нәтиҗәсендә авыруның хәле җиңеләеп киткәндәй тоела. Ул инде тереләм, аякка басам дип тора. Шунда чир кинәт элеккедән дә яманрак котырына башлый, һәм котылгысыз үлем үзенең кара эшен эшләп бетермичә туктамый. Аннары һәр чирнең диярлек медицина тарафыннан бүгенгә әле ачылып бетмәгән яшерен мәкерле яклары да юк түгел. Бер карыйсың, медицина теге яки бу чирнең бөтен табигатен, асылын, нечкәлекләрен өйрәнеп бетергән кебек, һәр очрагына каршы чарасы бар шикелле. Икенче карыйсың, шул ук мәгълүм чир алдында медицина яки аның белгечләре көчсез булып калалар. Чөнки мәгълүм чир үзенең моңарчы сиздерми килгән яңа бер мәкерле ягы белән кабатланмас җирлектә күтәрелеп чыккан була. Шундый четерекләрне белгәнгә микән, врач авырса, аны дәвалау читен дә, ансатта диләр. Һәр хәлдә медицинадан хәбәрдар булмаган кешеләр авыр чирне пошынмыйчарак кичерәләр. Чөнки алар врач әйткән бөтен нәрсәне саф көмеш дип кабул итәләр. Профессорның яңа диагнозы Галина Петровнаны чиксез шатландырды. Аннары антибиотиклар да сихерле көчләрен күрсәтә башладылар. Галина Петровна үзе дә хәле көннән-көн яхшыра баруын ачык сизде. Җанын зинҗирлап һәм ишетеп торган зәмһәрир салкын боз эри башлагандай булды. Һәм бетмәс борчу белән генә тулы күңелендә язгы җылы җилләр исеп киткән чактагыча үзенә бер төрле шат җилкенү, ашкыну туды. Онытылган хатирәләр яңарып, йөрәктә истәлекләр уянып китте. Яшь чагында Галина Петровна врач булам дип һич уйламады. Аңа берни дә кирәкми иде. Алмаш тилмәшкә 2 ситсы күлмәге, чәч үрергә лентасы, аягына арзанлы ак тапочкасы бар. 16-17 яшьлек авыл кызына тагын ни кирәк? Табында ипи, сөт, бәрәңге, авыз тутырып ашыйсың да, дөнья түгәрәк, рәхәтнең чиге юк. Телисең икән, болынга төшәсең дә җырлый-җырлый чәчәк җыясың. Ак ромашкаларның исәбе-хисабы юк. Ул хөр. Кояш кыздыра икән, кыздырсын. Яңгыр ява икән, яусын. Җил буран кытыра икән, туйганчы кытырсын. Галкага ни? Эссе дә, суык та түгел. Әйе, ул чакта ул Галина Петровна да, хәтта Галина, Галя да түгел, бәлки Галка гына иде. Һәм бу исем аңа яшьлекнең иләс-миләс чагы кебек чиксез ошый иде. Менә шулай син дә бер, мин дә бер дип яшәгән чакларда Галинаның апасы авырый башлады. Ул бик чибәр, бик уңган кыз иде. Эшкә дисеңме, уен-көлкегә дисеңме, җыр-биюгә дисеңме, авылда гына түгел, бөтен тирә-якта аның тиңе юк иде. Менә шул чәчәк кебек апасы бер заман күз алдында кибә башлады. Баштарак мәхәббәттән саргая дип гайбәт саттылар, аннары күз тидерделәр, боздылар дип сөйләделәр. Галина да шул сүзләргә ышанып, кемнәрдәндер үч алу тойгысы белән яшәде. Бер көнне, җәйге таң атып килгәндә, апасы Галинаны йокысыннан уятты. Галка, Галка, каралы су буйлары нинди ямле, диде ул ачык чылан тәрәзәсеннән караган килеш. Галина йокылы күзләрен тырнап тәрәзәдән бакты. Су буенда, таллыклар арасында алсу ак томан йөзә. Елга аръягындагы тау башына салынган тегермәннең канатлары күренә. Әнә өскә таба баскан канатының очы яктырып китте. Әнә карт өрәңгенең ябалдашы да алтын суланды. Кояш чыга башлады. Һава яңа сауган сөт кебек җылы да, бал кебек татлы да. Галка, әйдә кешеләр тормас борын буага төшеп куенабыз, диде апасы. Хәзер су тынык, мин төш күрдем. Төшемдә буада куендым имеш. Куенып чыксам, бер җиремдә авыртмый, бер чиремдә калмаган. Элекке кебек тап-тазамын имеш. Һәм алар апалы-сеңелле буага төштеләр.
Әрәмәлектә өздереп сандугачлар сайрый иде. Эй, сайрыйлар да инде былбылкайлар. Берсеннән берсе моңлырак, берсеннән берсе дәртлерәк сыздыралар. Юл ераграк булдымы, сандугачлар үзәген өзделәрме, буага барып җиткәнче апасының хәле китте. Ул бер карама төбенә сыгылып утырды да, хәсрәтле тавыш белән: «Галка, син үзең генә куен инде. Мин сиңа карап кына утырыйм», – диде. Әллә үтә гамьсез иде инде ул чакта Галина, әллә апасына яхшылык итәм дип белепме, тотты да суга керде. Көзге кебек шып-шома, тып-тын һәм салкынча суда коенуның рәхәте гомергә онытылмаслык икән. Эй, йөзде, эй, шумды. Ак балык кебек җан рәхәте белән уйнады Галина. «Апа, апа, син дә коен! Рәхәт, апа, бәгърем, рәхәт!» – дип кычкырды ул, тын су буйларын яңгыратып. Судан чыгып, юеш тәненә юкка күлмәген кигәч, Галина бөрешеп, дер-дер калтырый башлады. Апасы аны кочты да колагына пышылдады: «Галочка, минем өчен дип тагын бер тапкыр су керәсеңме? Төшемә тикмәгә генә иңмәгәндер бит. Югыйсә үкенечкә калыр». Галина апасының күзләренә карады. Аның саф зәңгәр күзләре яшь белән мөлдерәмә тулы иде. «Апа, бәгърем, бер түгел, 10 керәм, терел генә!» Кинәт апасы аның күкрәгенә капланып үксеп елап җибәрде. «Галка, син быел 10-ны бетерәсең. Медицина институтына укырга кер. Доктор бул. Мине дә, минем кебек бүтән бичараларны да дәваларсың», – диде ул елап туйгач. Апасы Галинаны ант иттермәде. Ләкин Галина апасына биргән вәгъдәсен иң изге ант дип шул ук елны көзен медицина институтына укырга китте. Ләкин ул җәйге каникулга кайтканда аның сөекле апасын җирләгәннәр иде инде. Менә шушы алсу ак томанлы иртә, сандугачлы әрәмәлек, тып-тын буа һәм үзенең шунда ак балык кебек уйнап су керүләре бүген таң беленгәндә Галина Петровнаның исенә төште. Апасы да исән имеш. Аңа рәхәт булып китте. Әйтерсең, яңа гына буадан коенып чыккан да, бөтен тәненә, бөтен тамырларына савык торгыч көч таралган. Урыныннан торса, йөгереп йөри башлар кебек. Бүтән вакытларда апасын сагынса, аның күңеле сагыш белән тула торган иде. Бүген сагышы да юк кебек. Барын бар да, бик җиңел, борчымый торган сагыш кына. Ә тышта көн туа. Яктылык арта барган саен Галина Петровнаның күңелендә урыннан тору, тәрәзәдән карау теләге дә үскәннән үсте. Моңарчы мондый көчле теләк аның күңеленә килми торган иде. Күрәсең, бу да терелә башлауның бер билгеседер. Күңел күп нәрсәне алданрак сизә бит. Аксинья Алексеевна һәр көн иртәнге 8-дә кояш кебек ялтырап килеп җитә. Бүген дә нәкъ шул минутта палата ишеген ачты. Урамда шактый суык ахырсы. Карчыкның борын очы кызарган, күзеннән яшь чыгып, җыерчыклары арасында кысылып калган. «Менә Фатихәттәй белән Мәдинә Идрисовна сиңа бик тәмле мүк җиләге кисәле җибәрделәр», – диде ул сумкасыннан пыяла банк чыгара-чыгара. «Бик рәхмәт инде», – диде Галина Петровна. «Син, Аксинья Алексеевна, әйтер идең, бу кадәр мәшәкатьләнмәсеннәр иде инде. Булай да аларга никадәр бимаза тудырдык. Киң күңелле кешеләргә, Галиночкам, мәшәкать булып тоелмый. Тар күңеллесе юк мәшәкатьтән дә зар елый». Аксюша түти җиңнәрен сызгана башлады. «Әле юынмагансыңдыр бит?» «Буада су кердем», – дип елмайды Галина Петровна. Аксюша түти аңа карап алды да, бөтен йөзе белән елмайды. «Әйтәм, йөзләрең алсуланып киткән. Төш күрдеңме ни?» Әллә төш иде, әллә өн иде. Белмәдем. «Алайса ванна керәсең килгән икән», – дип нәтиҗә ясады Аксюша түти. «Маһира Хәбировнага әйтеп карармын, рөхсәт итсә, бүген юындырырбыз».
Юк. Бу башка сәбәптән. Башкаданмы, юкмы, күңел белән тән бергә инде алар. Ак чәчәкләр. Уникенче бүлек. Профессорның обходыннан соң Шибәркәевада да ниндидер үзгәреш сизелә башлаган иде кебек. Ул инде килгән көннәрдәге кебек минут саен көйсезләнми, шик-шөбһәләрен бөтен палатага кычкырып әйтми, елаулары да кими төште. Врачлар килеп керсә дә, ниндидер афат көткән кебек сагайып һәм шиксез киеренкелеккә бирелеп утырмый башлады. Кайчакта хәтта йөзендә, зәгыйф кенә булса да, елмаю да чагылып ала иде. Моны күреп, Маһирә ханым да куанды. Аны бигрәк тә Әнисәнең йоклый башлавы шатландырды. Бу инде терелү башы. Ләкин Шибәркәева әле һаман да аяк астында каты җир сизми, һаман шикләнә, һаман миңа дөресен әйтмиләр дип вәсвәсәләнә иде. Врачлар да ялгыша ич. Әнә Галина Петровнага нинди диагноз куйган булганнар бит. Шибәркәева чын дөресен сестралар гына әйтсә әйтер дип уйлап ята иде. Иң элек ул Диләфрүз белән сөйләшергә булды. Бердән бик йомшак күңелле кыз, аннары үз кешебез. Ләкин Диләфрүз Шибәркәеваның сорауларына «Белмим» дип кенә җавап бирде. Ачуы чыккан Әнисә: «Йөрисез шунда сарыклар шикелле, колакларыгызга ком тутырганнар мәллә?» дип тиргәргә тотынды. Шәфкатьсез, вөҗдансыз дип гаеп такты. Әмма Диләфрүз гаҗәп бер тынычлык саклап: «Белер-белмәс лыкылдап, сезне борчуга салсам, шул вөҗдан эше булыр идеме, Әнисә апа?» диде. «Юк, син беләсең, түлке сезне әйтмәскә өйрәтәләр. Мин бит үзем өчен генә сорыйм. Беркемгә дә әйтмәм, Диләфрүз!» дип ялынды Шибәркәева. Шуннан соң да бер сүз әйтмәде бит. Ә башка сестралардан Шибәркәева сорап та тормады. Әллә врачлардан берәрсенә сүз кушып караргамы? Аларның да шәфкатьлеләре бар ич. Бер көнне кич белән Әнисәләр палатасына Сәләх Саматов килеп керде. Кәефе дә яхшы ахрысы, гел көлеп, шаярып сөйләшә. Шибәркәева шунда ук Саматовтан: «Профессор минем бер чирем дә юк дип әйтте. Алай булгач, мине нәрсәдән дәвалыйсыз соң?» дип хәйлә белән сорады. «Кай берәүләрне юләрлектән дә дәваларга туры килә», дип җавап бирде Саматов көлеп. «Мин юләрмени?» дип калтырап китте Шибәркәева. Саматов Асия белән шаярып сөйләшүен дәвам иттерде. Хәтере калган Шибәркәева стенага таба борылып ятты. Бераздан аның пышык-пышык елавы ишетелә башлады. Саматов шактый дурфа итеп: «Нәрсә стенаны юешләтеп суган суы агызасыз?» дип ачуланды. «Өегезгә кайткач туйганчы еларсыз әле. Монда авыруларны борчымагыз». Шибәркәева кинәт Сәләхкә таба борылды. Аның йөзе кыйшайган, күзләре зәһәрләнгән иде. Әрнеп, ярсып кычкырды: «Чыгып китегез! Чыгып китегез! Сез врач түгел!» «Сезгә врач кирәкми дә», диде Сәләх, һәм Асияны дәшеп палатадан чыгып китте. Галина Петровна аларның сүзләрен аңламаганга ни дип әйтергә дә белмәде. Кәримә бу вакытта палатада юк иде. Шибәркәева яңадан көйсезләнмәгәч, Галина Петровна да тынычланды. Әмма Әнисәне әйтерсең яшен суккан иде. Ул кич буе өнсез ятты. Төне буена йокламады, икенче көнне дә сөйләшмәде. Ашын ашамады. Хәтта әллә ничә тапкыр янына килеп киткән Маһирә ханым һәм Диләфрүз белән дә сөйләшмәде. «Җанымны кыйнамагыз» дип кырт кисте. Йөзе, иреннәре таш булып күгәреп каткан иде шикелле аның. Кеше еласа, ыңгырашса, әрләшсә, артык куркыныч түгел. Чөнки ул шушы юллар белән нәрсәдер даулый, нәрсә өчендер тартыша, көрәшә. Әмма әгәр ул көннәр буе авызыннан бер сүз чыгармыйча стенага карап тавыш тынсыз ятса,
Бу инде хәтәр. Бу инде аның өмет үзүе, эштән сына башлауы дигән сүз. Күздән яшь агызмый торган сызлану кешенең бүтән әгъзаларын елата дип медиклар юкка гына әйтмиләр шул. Шибәркәева икенче көнне кич белән генә урыныннан торды. Чәче тузгыган, күз карашлары әллә нинди сәер, үзе чайкала иде. Ул стенага тотына гына коридорга чыкты. Бираздан кире әйләнеп кайтып, яңадан урынына ятты һәм таңга кадәр кирфек какмады. Ул тәмам каралып бетте. Маһирә ханым аның бу хәленнән борчылып, психиатр алып килде. Иртәгәсен якшәмбе көн иде. Шибәркәева һаман сөйләшмичә ята бирде. Тик палатада Галина Петровна белән Аксюша түти икәү генә калган аулак минутта ул карчыктан: «Маһирә Хәбировна алып килгән сары чәчле врач кем иде?» дип сорады. «Психиатрмы?» Аксюша түти аны төрле иркә сүзләр белән тынычландыра башлагач, әнисе тагын да гасабиланып: «Мин хәзер аларның берсенә дә ышанмыйм. Алар мине алдыйлар. Алар мине юләрләр йортына озатмакчы булалар, ләкин мин юләр түгел, түгел!» дип кычкырды. Галина Петровна юата башлагач, әнисе аңа таба борылып: «Ах, юанмас күңелне юатмагыз инде», диде. «Сезне ичмасам дәвалыйлар, ә мине кем карый?» «Шул ук врачлар, Анфисочка, шул ук врачлар», диде Аксюша түти. «Сөйләмәгез инде ичмасам. Сукыр түгел бит, кемне ничек дәвалауларын күрмиммени?» «Күңел күзе күрмәгәч, маңгай күзе ботак тишеге», диде ишектән килеп кергән Кәримә. Шибәркәева тагын стенага таба борылды һәм тынып калды. Көндез аның янына пешкән алма кебек куырылган битле бер карчык килде. Палатада Асия китап укып утыра иде. Карчыкны күргәч чыгып китте. «Бу кызыйның кайтышы авырта?» дип сорады карчык, Асия артыннан чытык йөз белән карап калып. «Бер җире дә авыртмый, бурсык кебек чиреп йоклап ята», дип җавап бирде Шибәркәева. «Китердеңме?» Сорагач, ничек китермим ди. 5 балтадагы үләнче хатыннан үзем барып алдым. Докторлар кулындагы кешегә бирмим дип кырт кисте. Мин алдалап алдым. Өйгә кайтты инде дидем. Яңа бистәнең Камали Мәзин хатыны Кәүсәрияне белә торгансыңдыр бит. Шул да синең кебек зәхмәткә тараган булган. Бер врач та терелтә алмаган үзен үлә дип әйткәннәр. Шул Трабницаның даруын 2 генә эчкән идем ди. Йөгереп йөри башладым ди. Үзем күрдем. Ширтсәң битеннән кан чыгарга тора. Шундый тазарган. Шул Кәүсәрия әйтә, беренче көнне әзрәк авыррак була ди. Шыдасын, курыкмасын ди. Мин бик бетеренгәнмени? Дип сорады әнисе. Көзгең бардыр, шәт, кара. Тик, әнисе кызым, әйткәнем булсын. Кеше карага күрсәтмичә генә эш инде. Дус бар, дошман бар дигәндәй. Күршеңнең түбәсе тишек түгелме? Ул безнеңчә аңламый. Палатадагылар әллә инде туймадылар, әллә туйып та итмәделәр. Әдиләфрүз иртән палатаның ишеген ачып керүе булды. «Бу нинди ямьсез ис?» дип сорады һәм шунда ук тумбочкаларын тикшереп чыкты. Шибәркәеваның тумбочкасыннан бер шешә табып исненде дә, борынын җыерып алды. «Кайдан бу шешә?» Әнисе Диләфрүз кулындагы шешәне тартып алмакчы иде. Диләфрүз кулын яшереп өлгерде. Больницада авыруның имтым суы эчеп ятуы гадәттән тыш бер нәрсә булганлыктан бөтен дәвалаучы врачларны аякка бастырды. Маһирә ханым борчылып килеп җитте. Баш врач шундый ачуланды, авыруны бүген үк өенә кайтарып җибәрергә буйрык бирде. Сестраларны, санитаркаларны тиргәде. Әмма Шибәркәеваны больницадан чыгару, аны күрәләтә хәлакәткә этәрү булачак. Әнисәнең гаебе чамадан тыш булса да, профессор Таһиров Алексей Лукич белән килешә алмады. Ул әнисәне килеп әрләгәннән соң баш врачны буйрыгын кире алырга күндерде. Михальчук кулын селтәде. «Сез, Әбүзәр Гиреевич, үз башыгызга үзегез бәлә аласыз. Ул бу булса, безнең баштан сыйпамаслар. Ә чыгарып җибәрсәк, безгә берәү дә бер сүз әйтмәячәк. Законы бар». «Әйе, сүз әйтүче булмас, законы бар», диде профессор уйчан гына. «Әмма вөҗданыбыз каршында ни әйтербез?
иң зур судья алдында ни дип җавап бирербез, Алексей Лукич? Врачлар ачуланганда, Чибәркәева аска карап бер сүз эндәшмичә утырды. Аның бөтен кыяфәте «Чыгарсагыз чыгарыгыз, миңа барыбер» дип әйтә иде шикелле. Диләфрүз белән хәзер ул бөтенләй сөйләшми. Тик бер генә тапкыр аңа мыскыллап, «Сиңа бу батырлыгың өчен медаль бирерләр инде», диде. Диләфрүз бик нык гарләнде, рәнҗеде, әмма авыру белән сүзгә килмәде. Тик дежуркага чыккач кына елап алды. Бер атна вакыт үтте. Чибәркәева сөйләшмичә тын ятты. Ләкин күп ашады һәм шуңа күрә аз гына тазара да төште кебек. Моны ул кара дару сихәте дип уйлады һәм тагын соратып алды. Аның үз передачаларын карап керткәнгә, бу юлы шешәне аңа икенче бер авыру аркылы бирделәр. Төнге 11ләрдә ул бәдрәфкә чыкты. Йөзен чытып, даруны эчте һәм шунда ук авызын су белән яхшылап чайкады. Шешәне форточкадан тышка атып бәрде. Аннары палатага кайтып, караватына ятты. Бүтәннәр барысы да йоклыйлар иде инде. Тышта давыл кытыра. Тәрәзәләр дегет кебек кап-кара. Күрәсең, урам утлары да янмый. Кайдадыр коридорның аргы башында кемдер сузып ыңгыраша һәм бөтен больница дерелдәп киткәндәй була. Санитаркаларның кайсыдыр коридор утларында сүндереп китте. Бераздан ярым караңгы коридорда бөкре кара шәүлә арлы-бирле йөренә башлады. Бу Исмәгыйль иде. Төн аның өчен әйтеп бетергесез тоташ газап. Ул пристабы аяктан йыкканчы шулай бер үзе йөри дә йөри. Халатын кими, иңнәренә дә салмый, ничектер шәл сыман итеп ябынган була. Шуңа күрә ул ниндидер күз күрмәгән кот очкыч бер җанварга охшый. Чибәркәеваның эше борып авыртырга тотынды. Бераздан тәмам яна, актарыла башлады. Чибәркәева бик курыкты, үлемем килде дип уйлады. Бөтен больницага ишетелерлек ачы тавыш белән кычкырып җибәрде. Бүген сестралардан Лена эшләйде. Ул тавыш кубарган өчен Чибәркәеваны аз гына әрләп тә алды. «Ут кабызыгыз, ут!» дип кычкырды Чибәркәева. «Мин караңгыда куркам!» Лена үзе генә тынычландыра алмагач, дежур врачны чакырырга китте. Сәләх Саматов кем беләндер телефоннан бик күңелле сөйләшеп утыра иде. Ул әледән-әле кычкырып көлә, кайчак тавышын әкренәйтеп, трубканы учы белән ышыклап, ниндидер серле сүзләр әйтә һәм тагын көлә иде. Лена ишекне яртылаш ачып, Чибәркәеваның бик көйсезләнүен әйтте. «Ярар, хәзер барырмын», диде Сәләх. Үзе телефоннан сөйләшүен дәвам иттерде. Ләкин ишек ачык булганга, Чибәркәеваның кычкыруы монда да ишетелә иде. Саматов трубканы куйды да урыныннан торды. «Ә сез нигә йокламыйсыз?» дип җикеренде ул коридорга чыккан берничә авыруга. «Бер юләр акыра, унлабы тыңлап тора, палаталарга!» Чибәркәева мендәренә капланып үкереп елый иде. Саматов керү белән аны да сүгеп ташлады. «Минем үләсем килми, үләсем!» дип кычкырды авыру. «Профессорны, Махира Хабировнаны чакырыгыз!» «Бу нинди ис?» дип Сәләх кинәт аңа таба иелде. «Тагын үлән. Ул исерек», диде Саматов сестрага. «Әгәр тагын акырса, изоляторга чыгарып ябыгыз». Сәләх үз кулы белән утны сүндерде дә палатадан чыгып китте. Төнге 3ләргә кадәр Чибәркәева тавышланмыйча ятты. Бер вакыт ачык ишек турысында яңадан Исмәгыйльнең кара күләгәсе күренә башлады. Башта аның кыштыр-кыштыр атлавы ишетелә, аннары кара күләгәсе сузыла. Тора-бара бу кара күләгә Чибәркәевага өрәк булып тоела башлады. Ул сикереп торып утырды һәм кычкырып җибәрмәс өчен юрганы белән авызын каплады. Ә күкрәге ярылырга җиткән, эче яна. Изоляторга чыгарып япмасыннар өчен генә түзеп тора иде ул. Ләкин чыдый алмады. Кинәт «А!» дип сузып кычкырып җибәрде. Нәкъ шул минутта коридорда нәрсәдер дөбер-шатыр килеп бәргәләнә башлады. Күрәсең, Исмәгыйльнең приступы башланды. Тавышка Галина Петровна да уянды. Ул күзен ачканда, ак күлмәкле Чибәркәева караватына басып стенага сөялгән иде. Кинәт ул чүгә башлады һәм яртылаш чүккән килеш бераз торгач,
лып итеп авып төште. Галина Петровна башта саташам дип торды. Аннары кабаланып, мендәр астыннан сигнал уты тоткычын эзли башлады. Әллә кая гына тәгәрәгән, һич табар хәл юк. Ниһаять тапты. Сигнал бирә башлады. Әмма барысы да Исмәгыйль белән мавыкканга тиз генә игътибар итүче булмады. Аннары Лена йөгереп килеп ут кабызды һәм шунда ук йөгереп китеп тә барды. Әнисә Шибәркәева үлгән иде. Ак чәчәкләр. Унөченче бүлек. Бөтен больница күңелсезлеккә чумган. Санитаркалар, сестралар, врачлар барысы да аска карап сүлпән генә йөриләр. Чырайлары караңгы, шыпырт кына сөйләшәләр. Гадәттә Диләфрүз үзенең җил-җил йөрүләре, шәфкатьле елмаюлары белән палаталарга җан рухы, боек күңелләргә дәрт өрә торган иде. Бүген ул да күләге шикелле генә атлап үтә. Озын кырфекләрен күтәреп берәүгә дә карамый. Әйтерсең, нурлы күзләрен кайгы пәрдәсе каплаган. Авырулар да тынып калганнар. Аларның уйларында һәм күңелләрендә бу минутларда ниләр барын кем генә әйтә алыр икән. Больница эче тып-тын. Кайда булса берәр әйбер төшеп китсә яки ауса, бөтенесе сискәнеп куялар. Больницада мәйет бар. Тышта караңгы, салкын. Күгелҗем кара болытлар кояшны каплаган, җил агачларның шәрә ботаклары арасында сызгыра. Аның улавы бөтен палаталарга ишетелә һәм авыруларның күңелләренә тагын да тирәнрәк шом сала. Аларның түшәмгә текәлгән күз карашлары авырая, караңгылана. Мондый чакларда кешеләрнең күзләренә карамау яхшырак. Алар бары тик үз уйлары, үз кайгылары белән генә калганнар. Бүтәннәрдән алар бу минутта бер нәрсә дә үтенмиләр, дауламыйлар. Алексей Лукич кабинетында иртәнге планерка бара. Врачлар Шибәркәева үлгән вакытта дежурда булган Сәлах Саматовның аңлатмасын тыңлыйлар. Ул бер нәрсә дә булмаган шикелле, бик җиңел итеп, исе китмичә сөйли. Бөтен гаепне авыруның үзенә аударып калдырырга тырыша. Әгәр ул үзе юләр булмаса, бер кисәткәннән соң да үлән эчмәсә, бу хәл булмас иде ди. Ни өчен сез авыру йөрәге ярылып үлгән дип әйтәсез? Дип сорады Әбүзәр абзый Саматов сөйләп бетергәч. Минемчә, ул агыланып үлгән. Сез аның үлән эчүен белгәч тә, шунда ук аш казанын юдырырга, агулануга каршы чаралар күрергә тиеш идегез. Мин аны просто исерек дип, иртәнгә кадәр айныр дип уйладым. Аннары аның беренче эчүе түгел бит. Саматовның күзләре тынычсызлана башлады. Ул як-ягына каранды. Кемнәрдер үзен яклар дип көтте. Авыру сәгать 11ләр тирәсендә үк борчыла башлаган, дип дәвам итте профессор. Аяусыз шәфкатьсезлек белән Саматовның җинаятен ача барып. Маһирә ханымны, мине чакыртуны үтенгән. Ни өчен сез авыруның теләген безгә белдермәдегез? Үз үзегезгә бу кадәр ышану кайдан килгән сезгә? Әбүзәр Гиреевич, дип кычкырып җибәрде Саматов. Аның өчен генә төн уртасында сезне борчырга. Авыруның хәле авыр булса, врач өчен көндә, төндә юк, диде профессор кискен итеп. Сез моны белергә тиеш, Сәләхетдин. Гаҗәпләнәм. Сез нишләп утырдыгыз монда? Күңелегез кайда иде сезнең? Мин кулымнан килгән барлык чараларны күрдем, Әбүзәр Гиреевич. Монда миңа ниндидер гаеп ташлаганчы, Маһирә Хәбировна бүлегендә тәртип урнаштырырга кирәк иде. Аннары көндез передачалар вакытында дежур булган Сафины ни караган? Шибәркәеваның передачаларын нык тикшерү турында әйтелгән иде лабаса. Сәләхетдин,
дип профессор аны туктатты. Бер нәрсәне икенчесе белән бутап, җаваплылыктан качарга маташмагыз. Тәртип турында аерым сөйләшү булыр. Минем уемча, Чибәркәеваны коткарырга мөмкин иде әле. Сез моны эшләмәгәнсез, Саматов. Бу гамьсезлек кенә түгел. Бу җинаять. Оят. Профессор башын тотып бөкрәеп утырды. Мин уйлыйм, диде ул. Сез үзегез дә моның белән килешергә тиешсез. Сез, Сәләхетдин, моннан соң дәвалаучы врач булып кала алмыйсыз. Мондый намуссыз врачка иң кадерле нәрсәне кеше гомерен ышанып булмый. Булмый. Әбүзәр Гиреевич! Дип кычкырып җибәрде шаккаткан Саматов. Әле генә үзен тәкәбберләрчә тоткан салкын, әрсез Сәлах кинәт шүрләгән көчек шикелле шыңшырга кереште. Мин генә гаеплемени монда? Барыгызның да гаебен бер миңа тагып, мине гөнаһларны юлу тәкәсе итәргә? Юк, Сәләхетдин, алай түгел. Мин дә, Маһирә ханым да гаепле, бәлки Гөлшаһидә дә карап җитмәгәндер. Ләкин хәл иткеч минутта авыру сезнең кулда булган. Сез аның язмышына төкереп карагансыз. Хикмәт шунда. Сез мине һәр вакыт... Әйе, бу беренче кисәтү түгел сезгә. Сез акыллы булсагыз, күптән нәтиҗә ясарга тиеш идегез. Ясасагыз, мондый фаҗига да килеп чыкмас иде. Саматов ялт итеп Алексей Лукичка борылды. Баш врач Саматовның нинди көчле терәкләре барлыгын белә һәм шуңа күрә аңа каршы барырга курка иде. Ләкин бүген ул да Саматовны ачыктан-ачык якларга батырчылык итмәде. Саматов Алексей Лукичның күңелендәге икеләнүләрне сизде ахрысы. Ул үзен күп мәртәбәләр кыен хәлләрдән коткарып калган, сыналган алымына шантажга күчте. Минем гаебем юк. Сез миннән үч аласыз, диде ул күзендә йоммыйча. Үзегезне һәм коллегаларыгызны хөрмәт итә белергә кирәк, Сәләхетдин, диде профессор рәнҗү белән. Ахмаклык кешене бизәми. Юк, кадерле профессор, сез бүген Маһирә Хәбировнаны, Сафинаны гаеплисе урында мине гаепләп, үзегезнең чын йөзегезне күрсәттегез. Сез врачларны ике төркемгә бүләсез. Берсе яратканнарыгыз, сезгә тәлинкә тотучылар. Моңарчы тын гына утырган врачлар нәфрәтләнеп шаулаша башладылар. Алексей Лукич кара көеп: Сәлах Саматович, хәзер үк коллегаларыгыздан һәм Әбүзәр Гиреевичтан гафу үтенегез, диде. Сәлах аңа ачы көлемсерәп карады. Мин сезнең кебек куркак түгел, диде. Үз сүземне кирәк җирдә әйтермен. Бу инде мәйет булудан да әшәкрәк иде. Чибәркәеваның мәгънәсез үлеме турында курска килгән врачлар арасында да сүз күп булды. Мондый сирәк очрый торган вакыйга юмылып каламысың? Тик дүшәмбе көн больницага соңрак килгән Гөлшаһидә генә планеркада үзенә гаип ташланганын белми иде әле. Ишеткәч, аптырап калды. Тизрәк Маһирә ханым янына барып, аңардан барысын да бәйнә-бәйнә сораштырырга булды. Әмма терапия бүлегенә баргач, Маһирә ханымны очрата алмады. Ул каядыр киткән иде. Сестралар бүлмәсенә кагылды. Диләфрүз нигәдер бик күңелсез утыра иде. Гөлшаһидә хәтта аның артына борылып күз яшен сөртеп алганын да күреп алды. Ни булды, Диләфрүз? Дип сорады Гөлшаһидә, аның янына ук килеп. Диләфрүз бик сәер җавап бирде. Үзегез дә елыйсыздыр әле. Һәм урыныннан торып чыгып ук китте. Рәнҗү һәм үпкә белән әйтелгән бу сүзләр бигрәк тә Диләфрүзнең чыгып киткәндәге иң башы аша ташлаган яратмаучан салкын күз карашы Гөлшаһидәне шаккатырды. Тукта, нәрсә бу? Авырткан йөрәгенең кылларына саксыз кагылдым әллә? Әллә югыйсә биредә Гөлшаһидә белмәгән тагын бүтән бер нәрсә бармы? Гөлшаһидә коридорга чыкты. Тәрәзә турысында диванда Асия яңагына таянып, каядыр ерак болытларга карап уйга чумган иде. Нишләп монда бер үзең моңаеп утырасың? Дип сорады Гөлшаһидә туктап. Палатага керә алмыйм. Күз алдымда һаман Әнисә апа тора. Исән чакта җенем сөймәйде. Хәзер кызганам. Асия кулъяулыгы белән күз төпләрен сөртеп алды. Диләфрүз дә... Гөлшаһидә аны тынычландырып,
Күзләренә туры итеп карады. Нәрсә Диләфрүз? Инде шунда. Көнләшәме? Кемнән? Асия эндәшмәде. Күз карашы кырысланды. Гөлшәһидә апа, эчемне бушатасым килә, диде кинәт Асия. Нигәдер миңа да бик яман су. Әллә ниләр уйлыйм. Сезнең аз гына вакытыгыз бармы? Сез миңа ачуланмыйсызмы, Гөлшәһидә апа? Гөлшәһидә башын селекте. Ни өчен ачуланыйм ди? Юк, мин башта дурфа кыландым. Бигрәк ямсыз тәэсир калдырганмын инде. Әллә нинди мин. Мине күпләр аңламый. Кеше турында начар уйларга яратмыйм мин, Асия. Аннары без бит инде төрлесенә күнеккән. Биредә сезнең турыда әллә нәрсәләр сөйлиләр. Имеш, бик зур кешенең кызы сез. Гөлшәһидәнең йөзе уйчанланды. Каядыр еракка, тәрәзәдән күренгән ак болытларга карады. Менә шундый ак болытларны ул әнисен җирләргә алып киткәндә тәрәзәдән күргән иде. Ул көнне 13-14 яшьлек Гөлшәһидә бик озак елады. Һәм ни өчен доктор аның сөекле әнисен терелтә алмады икән дип уйлады. Инде ул шыр ятим. Кая барыр? Кемнәргә сыеныр? Мин, Асия, чыннан да бик зур кешенең кызы, диде Гөлшәһидә, уйчан һәм җитди итеп. Ятимә калгач, мине халык үстерде. Ә халык зур ул, бай ул. Шуннан, сөйләгез зинһар. Бүтән вакыт сөйләрмен әле. Сез миңа ышанып җитмисез. Бу кыз сер тота белми дип уйлыйсыз, әйеме? Дип сорады Асия кызарып. Юк, аннан түгел, Асия. Күп нәрсә минем үземә дә ачык түгел әле. Менә сезнең башка. Сез әле тормышның күләгәләрен белмисез. Мәхәббәтегез дә бик саф булырга тиеш сезнең. Ни өчен алай дип уйлыйсыз? Чөнки мин сезне үтәдән үтә күрәм. Минем турыда бик зур фикердә икәнсез, Гөлшәһидә апа. Шатлыктан Асияның чырае яктырып китте. Каян башлыйм икән? Каян башласагыз да ярый. Мәхәббәтнең һәр төше матур. Ой, белмим. Минем поклонникларым бик күп иде. Миңа син матур диләр иде. Асия көлеп җибәрде. Кыз шикелле озын муенлы, ябык, ширләшкә кыз матур буламыни? Гармунымны, артистлыгымны яратканнардыр инде. Мин аларны, поклонникларымны, пран-заран китерергә күп алмый идем. Нихәтле ачулансам да, алар яңадан киләләр иде. Шулай 2 еллап яшьлегемә исереп, гамьсезлек дөньясында яшәдем. Консерваториягә керергә хыялландым. Ә укырга элемтә техникумына кердем. 2 курсны тәмамладым инде. Ләкин күңелем ятмый. Китәргә дип тә уйлап торам. Белмим, ничек булыр әле. Авыргач 1 ел бөтенләй укый алмадым. Быел да менә башкалар укый. Мин больницада уныйм. Асия уйга калды. Аннары маңгайына төшкән чәчен ябык кулы белән артка сыпырды да елмаеп куйды. Хәзер күңеллесе башлана инде, дип Гөлшәһидәгә яшеренеп кенә карап алды. Кызарды, тагын елмайды. Мин мединституттан бер студент белән таныштым. Ул егет башкалардан бер ягы белән дә аерылмый кебек. Аска карап кына йөри торган оялчан бер егет. Илдар исемле. Менә шул Илдар ничектер бер дә сиздермәстән генә мине бөтен поклонникларымнан тартты да алды. Мин аның турында гына уйлый башладым. 2 ел дуслашып йөрдек. Ул миңа тәкъдим дә ясады. Ә мин аңа укып бетергәнче дип әйтә килдем. Ул инде 4нче курста иде. Шуннан аны хәрби диңгез флотының медицина академиясына күчерергә булдылар. Мин аңа бик каты ачуландым. Я мин, я академия, дидем. Ул син дә академиядә, диде. Без үпкәләштек, дип дәвам итте Асия. Һәм ничектер күз алдында олыгаеп киткән кебек булды. Хәтта сөйләшүе дә олыларныкына охшый башлады. Дөресрәге, мин үпкәләдем. Беләсез инде кызлар андый чакта ничек? Ах, так! Мин дә шулай юләрләнеп алдым.
Ул китеп барды. Аннары хатлар ява башлады. Мин башта җавап бирмәдем. Ә үземнең күңелемдә ут ялкын. Ахырда түзмәдем. Үзем дә хатлар яза башладым. Шулай тагын бер ел үтте. Мин больницага кергән көнне Илдар узып барышлый 2 генә көнгә Казанга тукталган иде. 1 ел аерылып торганнан соң 2 сәгать тә сөйләшә алмыйча тагын аерылыштык. Ул су асты көймәсендә хезмәт итүен әйтте, ә мин больницага керүем турында. Аңарчы үземнең авыруымны әйткәнем юк иде. Хатларыма да язмыйдым. Дөресен әйткәндә, мин аның алдында алдакчы. Мин аны югалтырмын дип курыктым. Бәлки укып бетергәнче терелермен дип көттем. Сузуымның сәбәбе дә шул иде. Хәзер ул минем авыру икәнемне үз күзе белән күрде инде. 1-2 елдан врач буласы кеше бит. Комбинированный порокның нәрсә икәнен аңлый. Ләкин миңа калса ул минем авыруыма ышанып китмәде. Мин нәрсәдер яшерәм, аңардан юри качам дип уйлады булса кирәк. Белмим тагы. Аның уен белү читен. Аерылышканда мин аңа прощай дидем. Сез беләсез бит, руслар ул сүзне нинди мәгънәдә әйтәләр. Ул миңа хуш дип кенә җавап бирде. Мин аңа моннан соң безнең арада дуслык кына калсын дидем. Ул дуслык һәм мәхәббәт диде. Асияның күзләренә яшь килде. Һәм шул яшьле күзләре белән Гөлшәһидәгә карап, сүзен дәвам итте. Кичә тагын хат алдым. Сөйгән кешеңне алдаудан да авыррак нәрсә юк. Ә мин аңа бу юлы да барсын да әйтә алмыйм. Ужас, диде ул, 2 кулы белән йөзен каплап, тынып калды. Мин елый алмыйм. Ләкин белсәгез иде миңа ни кадәр авыр икәнен. Бер яктан мине вөҗданым газаплый, икенче яктан үзем кызганыч. Дөрес, сез хәзер мине канатландырасыз. Теге врач ялгышкан дисез. Ышанасым килә, бик килә. Куркам да. Коридорда Әбүзәр абзый күренде. Ул Гөлшәһидәне дәшеп алды. Мәдинә апагыз авырып тора. Сезне күрәсе килә, диде ул. Әгәр вакытыгыз бик кысан булмаса, әйдәгез безгә киттек. Гөлшәһидәнең аптырап калуын күргәч, көлемсери төшеп өстәде. Әгәр бу юлы да сезне алып кайтмасам, хатыннар мине өйгә дә кертмәячәк. Аннары бүген көне дә шундый. Мине дә азрак кызганыгыз инде. Федосеев дамбасында хыяллары алдаганнан соң, Казанның менә шушы почмагында, Таһировлар йортында Гөлшәһидәнең актыккы өмет чаткысы пысып калган иде. Актыккы булганга, ул аеруча кадерле дә, кызганыч та иде. Гөлшәһидә шул өмет чаткысын күңеленә салып, Акъярга алып китергә җыена иде. Чөнки белә, барыбер Мансурны оныта алмаячак. Ичмасам кышкы озын төннәрдә шул өмет чаткысы белән юаныр. Кешегә бер юаныч кирәк ич. Ә Таһировларга барып, анда бер нинди дә чаткы калмаганлыгын белсә, аннары ни эшләр ул? Барыргамы? Бармаскамы? Бүген больницада эше әллә ни юк. Ярар, Әбүзәр Гиреевич, диде ул һәм үз тавышыннан үзе куркып куйды. Аннары килеп Асияның колагына пышылдады. Без әле синең белән туйганчы сөйләшербез, Асия. Син аңа хат яз, яме? Яз. Элек ничек язган булсаң, шулай яз. Синең бәхетең алда әле. Ә минеке белмим. Кайдадыр.